Рабит Батулла. Сөембикә. Қисса. Укый Алмаз Гәрәев. Галиҗәнәп укучым. Автордан. Минем сабый чак. Шомлы сугыш еллары. Кышкы салкын кичләрдә безгә еш кына күршеләр кич утырырга керә торганнар иде. Мәхсүмә әбием түргә менеп утыра да, бар дөньясын онытып, берсеннән-берсе мавыктыргычрак әкиятләр сөйли. Кили-кили китап укый. Я булмаса, Мәүлид айларында Коръән укылгач, ашлар ашалгач, тәгамгә дуга кылынгач, абыстай кайтып киткәч, мөнәҗәтләр әйтә башлый. Сак белән Сок, Юсуф белән Зөләйха, Сөембикә белән аның сабый углы турында бик кызганыч, гыйбрәтле кыйссалардан соң без, тыңлаучылар, әни-әбиләренә иярә килгән сабыйлар, тыйла алмыйча елый идек. Еллар узгач, Сак-Сок бәетендә, Юсуф кыйссасында миңа күп тапкырлар укырга туры килде. Әбиемнең кайчандыр сөйләгәннәрен китапларда очратып, тагын бер кат сөенә идем. Әби аларны бик төгәл, дөрес сөйләгән икән. Ә менә халык телендәге Сөембикә сабыен кочаклап, манарадан сикереп үлә. Ә чынлыкта исә Ханбикә угылы белән кыллыкка озатыла, һәм алар шунда сәер шартларда вафат булалар. Шулай итеп, мин ике язмышлы Сөембикә белән очраштым. Ни өчен соң халык сөекле Ханбикәсе турында шундый риваять чыгарган? Сөембикәнең әсирлектә һәлак булганын белгән бит ул югыйсә. Халык өчен Сөембикәнең кафирләр кулында үлүе түгел, әнә шулай каһарманнарча дошманга бирелмичә һәлак булуы кирәгрәк булган мөгаен. Ихтимал, ул сикерергә җыенганда аны тотып алып бәйләп узатканнардыр. Ихтимал, ул тоткындагы җәбер золымга түзә алмыйча, үзен-үзе манарадан ташлагандыр. Ихтимал, соңрак Сөембикә атлы башка бер хатын шулай һәлак булып, халык шуны Ханбикә турындагы бәйет дип фараз кылгандыр. Ихтимал. Язучылык эшенә тотынгач та мин Сөембикә турында китап язарга хыяллана башладым. Ләкин кыюлыгым җитмәде, курыктым. Бик тә четерекле, куркыныч һәм тыелган тема булды шул Сөембикә, Казан ханлыгы тарихы. Чөнки Казан-Мәскәү мөнәсәбәтләре гомер буе бер яктан, Мәскәү ягыннан гына өйрәнелде, язылды, сөйләнде, укытылды. Имеш, Казан ханлыгы ул Мәскәү өчен яманлык оясы, аны җимерергә, сытарга, юк итәргә кирәк булган. Имеш, Мәскәү гаскәрләренең Казанны тармар итүе ул бөтен халыклар өчен, хәтта татарларның үзләре өчен дә прогрессив күренеш икән. Шул сәбәпле Совет хакимияте дәврендә бу пропаганданың чи алганга корылганлыгын белсәләр дә, бер генә татар язучысы да бу темага әдәби әсәр язарга алынмады. Хәтта абруйлы гына тарихчыларыбыз да бу теманы өйрәнсәләр дә, хакыйкатьне халыкка чыгара алмадылар. Язган диссертацияләрнең азагына мөстәкыйль дәүләт, Казан ханлыгының урыс гаскәрләре тарафыннан юк ителүе прогрессив фәгалият дип язарга мәҗбүр булдылар. Шулай язмасаң, гыйльми дәрәҗә ала алмыйсың. Вәссәлам. Бераз иркенлек сизелә башлагач та, әле без язучылар бу эшкә алынырга шүрләп яттык. Бу турыда иң беренчеләрдән булып миңа чуаш язучысы Михаил Юхма әйтте. Ул Мулланур Вахидов турында китап язар өчен Казанга килеп архив эшли иде. Чуаш дус безгә татар язучыларына үпкәләбрәк, безне шелтәләбрәк булай диде. Казан тарихы. Сөембикә турында гаҗәп кызык, гыйбрәтле әсәр язып булыр иде. Бурын төбегездә бай архив, китапханәләр бар. Сез үз тарихыгызны белмисез, өйрәнмисез, язмыйсыз. Бу сүзләр бәгырьдән чыкмый идәтте. Аннан соң күренекле галимебез Әбрар ага Кәримуллин мине җилкендерде. Ул тарихта Сөембикә фаҗигасы ята. Кайсыгыз шуңа алына, дигән иде.
Ниһаят, мин 50 яшем тулганда, 1988 елда Сөембикә турында китап яза башладым. Соң өлгерәбез шул без, бик соң өлгерәбез. Ярый, соң булса да, уң булсын. Шулай да Сөембикә турында элек язылмаган түгел, булган әсәрләр. Моннан күп еллар элек узган гасырда Сөембикә турында опера-балет язылган. Имеш, ул Петербургта зур уңыш белән уйналган. Хади Атласи белән Ризаддин Фәхретдиннең элегрәк чыккан тарихи әсәрләрен укып беләбез. Төркиядә яшәгән Вахап Нәүрүз ханның Сөембикә романы 2 тапкыр басылып чыккан. Әхмәт Рәшиднең поэмасы әле күптән түгел генә дөнья күрде. Фәүзия Бәйрәмованың пьесасы бар. Мөсәгыйть Хәбибуллин да Сөембикә турында роман язып бетергән дип ишетә беләбез. Бирсен Ходай. Әмма мин шуңа инанамын ки, безнең бу эшләребез әле башлангыч кына, теманы капшап карау гына. Киләчәктә Сөембикә турында гомумән Казан, Болгар, Алтын Урда, Кырым, Нугай тарихы турында романнар да, пьесалар да язылыр, кинолар да төшерелер, иншалла. Бу тема мәңгелек. Сөембикә исеме матбугатыбызда төрлечә языла. Бу язма телебездәге кагыйдәләрнең әле һаман эшләнеп бетмәгәнлегеннән килә. Бер үк сүзне, бер үк исемне төрлечә язабыз. Әйтик, Сабан туе урынына хәзер Сабан туй дип язабыз. Истанбул урынына Стамбул дибез. Сөембикә урынына Сөембикә языла. Ничек язарга соң Мәшһүрә ханбикәбезнең исемен? Кемдер Сөембикә яклы. Әнә, Азат хатын журналы Сөембикәгә әверелде дә куйды. Идел журналы Сөембикә дип бастырды. Мин дә әсәремнән өзекләрне Сөембикә дип чыгарган идем. Укучылар гына түгел, галимнәр дә ризасызлык белдерде. Янәсе, мин бу изге исемне бозып язганмын. Әмма эш бер карауга вак кебек күренсә дә, бик гади түгел. Гарәп хәрефле татар матбугатында Сөембикә язылышы юк. Бу исем һәр вакыт Сөембикә формасында аерым язылган. Дөрес, урыс матбугатында Суембика, Сөембика, Сумбикалар күп. Шыннан да элек бу сүз Сөембикә дип язылган. Сөембикә дип укылган. Мин барам, Истанбул дигәндә Н белән Б кушыла да М авазына әверелә ич. Мәгълүмдер ки, бикә сүзе ул кеше исеменең өлеше түгел, хатын-кызның титулы, дәрәҗә, бәкнең, бикнең никахлы хатыны дигән мәгънәне аңлата. Урта гасырларда, хан заманнарында яңа туган кыз балага бикә исеме кушул булмаган. Бәккә, ханга, мирзага кияүгә чыккач кына хатынның үз исеме артына бикә ияргән. Сөембикәнең дә кыз чагындагы исеме без язганча түгел, Сөен булганлыгы ачык. Ул чакта кыз бала исеме артыннан Тутай, Бәгим, Бик сүзләре ярып йөргән. Мәсәлән, мәшһүр падишах Бабурның апасы Гөлбәдән Бәгим тарихта билгеле шәхес. 16 гасырның 2нче яртысында яшәгән Нугай әмире Исмагыйльнең угылы Дин Мөхәммәд мирзаның 4 хатыныннан 14 кызы була. Төпчек кызының Сөембик Тутай исемле икәнлеге билгеле. Тарихи дәлилләр Сөембикә яклы булса да, галимнәр, исемнәр һәм терминология комитеты вәкилләре уртак бер фикергә килгәнче, мин күпчелек теләгәнчә Сөембикә дип язарга булдым. Татар халкының тарихына кагылышлы китаплар, кулъязмалар, ярлыкларының күбесе соңгы 400 ел эчендә юкка чыккан, янган, яндырганнар, шерегән, шереткәннәр. Әмма сакланган кадәресе дә хакыйкатьне ачарга җитәрлек. Тарихыбыз күренекле шәхесләргә, җиңү вә җиңелүләргә, хикмәтле маҗараларга гаять бай. Француз язучысы Монтескье әйтмешли, татарлар алар бөек җиңүләр яулаган халык. Ләкин шул батырлыкларын тарих өчен язарга вакытлары гына булмаган. Карамзин ихтимал Монтескьеның Фарсы хатлары китабыннан ул сүзләрне укыгандыр. Ул да төрек вә татарлар баһадир халык, әмма идарә вә тәдбирләре алдан күреп эш йөртү юк ди. Бөек җиңүләргә ирешкән каһарманнарыбыз Туктамыш хан да, Идегәй әмир дә, Олуг Мөхәммәд хан да, Сәхиб Гәрәй хан да, Сафа Гәрәй хан да Мәскәүне тизләндерер дәрәҗәдә урыс явын туздырып ташлаган баһадирлар. Халык арасыннан чыккан Шура батырлар, Япанчалар, Кышчак угыланнар,
Батыршалар, миһербанлы юлбасар Кырым батыры, галим каһарманнар турында әсәрләр күп язылыр әле. Ни өчен соң бу баһадирлар олы җиңүгә ирешеп тә, чит илдә үз золымнарын урнаштырмыйча, җиңелгән халыкның диненә, теленә кагылмыйча, ширкәүләрен, шәһәрләрен, каберлекләрен җимермичә, дәүләт төзелешенә тимичә, ясак кына алып кайтып киткәннәр? Алдан күрүчәнлекме бу, әллә миһербанлылыкмы? Бу сорауларга төгәл җавап бирер өчен тарихны бик яхшы өйрәнергә кирәк. Мин тарихчы түгел. Минем максатым әдәбият чаралары белән әнә шул катлаулы тарихның бер өлешен, Казанның һәм Сөембикәнең соңгы көннәрен җанландыру иде. Хөрмәтле милләттәшем, Болгар, татар атамалары тирәсендә сүзләр, бәхәсләр күп булды. Һәм әле бу гаугалы мәсьәләнең азагы күренми дә шикелле. Борынгы бабаларыбыз үзләрен татар дип йөртергә теләмәгән. Казан ханлыгы заманнарында да халык үзен болгар, төрек, мөселман, казанлы дип атаган. Бары тик урыс халкы, Мәскәү ел язмачалары гына бабаларыбызны татар дип әйтә башлый. Гәрчә, татар төшенчәсе Идел-Урал, Сибир, Урта Азия, Каспий, Кырым-Кавказ якларында яшәгән бик күп халыкларны да үз эченә алган булган. Монгол явы белән килгән төрки телле татарлар болгарлар белән аралашып бетә. Алар булгарлаша, әмма аларның татар исеме болгар халкына һәм башка халыкларга да тагылып кала. Тарих мондый исем үзгәрешләрен белә. Әйтик, алман халкын урыслар таккан немец кушаматы белән йөртәбез бит. Юкса бу халык үзен немец дип түгел, алман, герман, Deutschland дип белә. Агырдак, Арарат таулары арасында ай халкы яши. Алар үз илләрен Аястан дип атый. Бөтен дөнья аларны әрмәннәр дип белә. Еврей дип йөртелгән халык үзен бер кайчанда алай атамаган. Яһүд, Җефүд һәм башкалар. Без күп халыкларны ятлар кушкан исем белән йөртәбез икән. Безгә дә татар кушаматы әнә шулай ябышып калган. Тәкъдир шулай язган икән, нигә татар дигән яңгырашы матур исемнән оялырга? Үз исеменнән кимсенгән халык бетәргә мәхкүм. Бу мискинлек шире. Борынгы бабаларыбыз болгарлар да, аларның кызларына өйләнеп калган һәм безгә азмы күпме кан биргән татарлар да без оялырлык, без кимсенерлек җинаять эшләмәгән. Урта гасырларда кем генә сугышмаган. Бу ике батыр, яшәүчән халык узган юллар икесе дә безнең тарих. Горурланырга кирәк. Без болгар тукымы икәнебезне мәңге онытмаячакбыз. Киләчәктә болгар бабаларыбызга мәһабәт һәйкәлләр корырбыз, әмма без инде татар. Һәм кирәк икән татар булып шәһид китәргә дә тиеш. Әйткәнемчә, Казан ханлыгының халкы үзен татар димәгән. Әмма укучыны бутамас өчен мин тарихи чыганакларда язылганча татарлар, татар халкы, татар гаскәре дип яздым. Бу китапны язганда киңәшләре, китаплары белән миңа ярдәм иткән тарихчы галимнәребез Мөхтәрәм Миркасим әфәнде Госманов, Әбрәр ага Каримуллин, Альберт Фәтхи, Рауил Фәхретдиннәргә олуг рәхмәтемне белдерәм. Китапның ахырында шәхесләр исемлеге һәм әсәрдәге кайбер сүзләргә аңлатма бирү мәгъкүл булыр дип таптым. Әсәремне туган җирен дошманга бирмәс өчен тигезсез көрәшләрдә һәлак булган барча каһарманнарыбызның изге рухына багышлыйм. Авыр туфраклары җиңел, урыннары җәннәттә булсын. Амин. Сөембикәгә илтүче беренче сукмак. Тукым башы. Болгар дигән кавым нинди халык буладыр?
дип сорауга каршы, Хижри белән 433, милади белән 1041 елда Багдад шәһәрендә булган болгар хаҗиларының берсе төрек белән саклап катнашыннан һәм аралашуыннан хасил булган кавым дип җавап бирде. Бу дәгъваны исбат итәдер. Чөнки саклап чын барлыкта үзе дә төректер. Әлеге сүзнең мәгънәсе шәрык тарафыннан килүче төрекләр, хуннар белән җирле төрекләр катнашкан кавемнәр болгар дип аталадыр. Ризаэтдин Фәхретдин хәзрәтләре. Алып нәселе. Риваят. Нух пәйгамбәрнең Яфәс атлы угылыннан Газый, Төрек, Алып исемле ир балалар туган. Алар берсеннән берсе матур, зифа буйлы батырлар булып үскәннәр. Шулай әйбәт кенә яшәп ятканда, шайтан кытыртуы илә ир туганнар арасында гауга чыккан. Бу сугышта Төрек Газыйны җиңгән. Моннан соң ике агайыны бергә яши алмаган. Җиңүче булса да, Төрек Алып кардәше белән ерак җиргә Идел буена күчеп киткән. Алып Карурманга киреп адашкан да, теле якын бер халык арасына килеп эләккән. Иң гүзәл бер кызга өйләнеп, шунда калган. Алыпның хатыны ике ир бала тапкан. Игезәкләргә Болгар һәм Буртас исеме кушканнар. Болгар шәһәренә нигез салучы кеше Алыпның улы икән. Киң тирән елгага Идел дип исем кушучы да Болгар ди. Димәк, татар халкы үзен Төрек вә Алып батыр нәселеннән дип саный. Ак бүре. Риваят. Борынгы заманда Болгар белән Буртас игезәк сабыйлар югала. Болгар белән Буртасны бик озак эзлиләр, таба алмыйлар. Атналар, айлар уза, балалар харап булды дип кайгырып торганда, игезәкләр сау сәламәт, тап-таза килеш кайтып төшәләр. Игезәкләрне ак бүре имезеп, аш үлемнән коткарып калган икән. Болгар татар халкының нәселе әнә шул бүре имезгән Болгардан башлана имеш. Хуннар һәм ана бүре. Риваят. Бабаларыбыз хуннар зур бер сазлык янында дошманнар тарафыннан җиңелә, бөтенләй кырылып бетә. Бары тик 10 яшьлек бер ир бала гына исән кала. Дошманнар аны табып алып, уң кулын, уң аягын чабып үзәләр, уң күзен сукрайталар да сазлыкка ташлап китәләр. Бу гарип баланы ана бүре тәрбияләп үстерә. 10 елдан соң дошманнар тагын килеп, бу җегетне үтерәләр. Ана бүре таулар белән әйләндереп алынган далага кирип кача. Һәм шунда 10 ир бала тудыра. Менә шуннан 10 төрки кабилә тарала. Шуларның берсе безнең борынгы бабабыз булыр. Тел кардәшләребез Гагаус халкының байрагында бүре сурәте булган. Бүгенге төрекләрдә дә, татарларда да, башкортларда да үзләренең бүре нәселеннән булулары турында риваятлар яшәп килә. Ак бүре, Бүз корт кебек сокландыргыч әкиятләр, риваятләрнең нигезендә күчермә мәгънәдә сурәтләнгән чын тарихи вакыйгалар ятканы һәр кемгә дә аңлашыладыр шәт. Бөек Болгар. 900 ел ахырында Идел буенда бүгенге татарларның борынгы бабалары болгарлар куәтле дәүләт төзиләр. Тарихта ул Бөек Болгар дип таныла. Бу илдә игенчелек, аучылык белән шөгыльләнгән халык таш шәһәрләр сала, манаралар төзи, әдәбият чәчәк ата, фән гыйлем алга китә. Күршеләре белән дус яшәргә омтылсалар да, яхшы коралланган болгарлар яу белән килгәннәргә сабак укытырлык гайрәтле булганнар. Тарихка, җырларга, дастаннарга кергән Бөек Болгар дәүләтендә бик күп ханнар хөкем сөргән. Шулар арасыннан 16 ханның исеме безгә килеп җиткән. Хан бабаларыбызның иң мәшһүрләре булардыр.
Алмас хан. Аның исемен китапларда төрлечә язалар. Алмыш, үлмәс, татар чыганакларында Алмас. Бу бүйük хан идарәсендә 922 елда Болгар дәүләте рәсми рәвештә ислам динен кабул итә. Ибраһим хан. 12 гасыр азагында яшәгән. Ул шуның белән мәшһүр. Шиһабеддин Мәрҗани хәзрәт язганча, Ибраһим хан Казан шәһәренә нигез салган. Шыннан да Казан шәһәренең исеме 1177 еллар тирәсендә тарихта күренә башлый бит. Ләкин соңгы тикшеренүләр нәтиҗәсендә Казанның 1000 елларда ук яши башлаганы мәгълүм булды. Илһам хан. Ибраһим ханның оныгы Сәлим ханның угылы. Илһам бабабыз шуның белән мәшһүр ки, 1223 елда монгол татарлар яу белән килгәч, дошманнарның җиңелмәс гаскәрен болгарлар тармар итә. Батый ханның бөтен көнбатыш илләрен басып алу нияте тоткарлана. 1229 елда монгол татарлары тагын Болгарга һөҗүм итә. Шушы елны урыс җиренә хәтәр ачлык килә. Сугышлардан күп зыян күргән булса да, Илһам хан Суздал кенәзе Юрига 30 баржы ашлык җибәрә. 1235 елларда монголлар янә кат-кат яу белән килә, ләкин Болгарны ала алмыйлар. Күрше урыс кенәзләре Болгарга ярдәм итми, һәм 1237 елда Сүбүдәй Баһадир явы килеп Болгарны басып ала. Каһарман Илһам хан шул сугышта һәлак булгандыр дип фаразларга була. Габдулла хан. Бийек Болгар дәүләтенең соңгы ханы. Тарихта күп телгә алына торган мәшһүр шәхесләрнең берсе Аксак Тимер Болгар гаскәрен җиңеп шәһәргә керә, Габдулла хан бирелми, Ташпулатка кирип бикләнә. Аны 1391 елда якыннары белән бергә яндырып үтерәләр. Хади атласы әйтүенчә, Габдулла хан 61-нче баба Болгарда 50 ел ханлык кылган. Габдулла ханның үлеме. Дошман явына каршы торырлык куәт бетте. Капкаларны җимереп, тимерникләр ургылып шәһәргә керә башладылар. Кырылды халык, кырылды олылар, кырылды сабыйлар. Габдулла әмирне саклаучы каравыл да һәлак булды. Ташпулатка кирип бикләник, диде хаким. Сарай агалары, хатын-кызлар, карт-коры, бала-чага белән әмирнең 3 угылы һәм иң сөекле кызы Гайшә бәгим Ташпулатка таба йөгерде. Ләкин дошман җайдаклары ике як күчәдән атылып чыкты да, качучыларның юлына аркылы төште. Алтынбәк ханзадә, Галимбәк ханзадә Ташпулатка 10-15 атлам калганда, ике яктан килүче дошман гаскәре бергә кушылды да, ханзадәләр халыктан аерылып калды. Аталары Габдулла түрә, аның кызы Гайшә бәгим вә бер кавым сарай халкы Ташпулатка кирип, капканы бастырып бикләргә өлгерделәр. Әсир төшкән ике ханзадәне йөгертеп куа-куа Әмир Тимер янына алып киттеләр. Әмир Тимер Габдулла хакимның тәхетенә менеп аяк бөкләп утыра иде. Аның каршысында Болгар иленең бөтен галимнәре, сәйитләре, бәкләре, мирзалары басып тора. Ханзадәләрне китергән нөкәрләр. Менә падишаһ, Габдулла балалары, дип әмир алдына йыгылдылар. Габдулла түрә кайда, диде Тимер сабыр гына. Габдулла түрә бер кызы, бер төркем якыннары белән Ташпулатта, диде субаш. Алып килегез, диде әмир. Ташпулатны тарамсыз дөмбесез ватып булмас, ишекләре 2 кат имәннән. Әзерләгез, диде Тимер. Баш өсте, диде субаш. Субаш вә нөкәрләр әмирнең әмерен үтәргә чыгып йөгерде. Әмир Тимер бик тарыган иде ахрысы. Ул ян кесәсеннән тәсбих чыгарды да, ашыкмыйча гына «Ла илаһа иллаллаһ» дип, соңра авыз эченнән генә мыгырдап, берәм-берәм дисбе тарта башлады.
Болгар зыялылары аның тәсбих тартканын дәшмичә генә карарга душар иде. Һәр төймә тарткан сайын Хәким Тимер башын бормаенча гына күзенең агы белән берәр галимгә карап ала. Гүя ул бусы синең баш, бусы синеке ди иде. Гөләмә көтә. Алга таба нинди әмер бирер Аксак Тимер? Яу якынлашканын белгәч тә Габдулла түрә илчеләр юллады. Алар, ягъни илчеләр, шәһәргә һөҗүм иттермәскә, сугышны булдырмаска дигән бөек бер тәкъдим белән олы бүләкләр алып, Әмир Тимер хузурына киттеләр. Тимер аларның тәкъдимен ишетмәде дә шикелле. Бөтен илчеләрне суйдырып, берсен генә кире җибәрде. Күргәннәрен түкми-чәчми кайтып сөйләсен янәсе. Сугыш булачак һәм хәтәр сугыш булачак дигән сүз иде бу. Чыннан да сугыш хәтәр булды. Болгарлар жан ашуы белән орышты. Ике якта галәмәт күп кырылды. Болгарлар көннән-көн азая барып, гаскәрләр бөтенләй хәлсезләнде. Тимер явы шәһәргә ургылды. Әмир Тимер һаман дисбе саный. Болгарлар Әмир кулындагы дисбене күзәтә. Һәр дисбе ташы бер галим башы. Моны болгарлар яхшы аңлый. Галим гөләмәнең дөрес уйлаганын Әмир үзе раслады. Минем кинаяны сез бик яхшы аңладыгыз, күрәм. Дисбедә ничә таш булса, шул кадәрегезнең башын мәйданында чаптырам. Тәсбих төймәләренең саф алтыннан икәнлеге ерактан ук күренеп тора иде. Алтын дисбеләр тәрәзәдән төшкән кояш яктысында тынык кына җылкылдый. Күрәсең, алтын бөртекләре күптән түгел генә ясалган. Бәлки, ул тәсбих Туктамыш ханныкыдыр. Әлбәттә, сарай бәркәдән алынган ганимәт тәсбих икәнлеге көн кебек ачык. Мондый тәсбих бары тик Туктамыш ханда гына иде. Талап алынган тәсбих белән Аллаһы Тәгаләгә иман китерү башка сыймый торган бер имәнгеч күренеш. Шул күренешнең шаһиты булып, Булгарның акыл ияләре тын гына басып тора. Бәс, хәзер бу хакимгә ялварсаң да, баш орсаң да, буй сындырсаң да, мәмләкәтнең бөтен казнасын вәгъдә итсәң дә, котылу булмаячак. Бер алтын таш, бер галим башы. 33 башны бармак белән тартып куйгач, Әмирнең бармаклары тәсбих анасына төртелде. Тәсбихның бисмилла ташлары да, мулласы да асыл ташлардан эшләнгән иде. Менә хакимнең баш бармагы шул асыл ташларга ук барып җитте. 99, диде хаким. Хакимнең уң кулында торучы карашы бәк барысын да аңлады. 99 галимнең башы чабылырга тиеш икән. Ләкин әсирләр алтын бәк белән галим бәк сабыйларны да кушкач, тәсбих төймәләреннән 8-әве артык булып чыкты. Әмир тәсбихын кискен әйләндереп җибәрде, алтын бөртекләр тынык шалтырап хакимнең беләгенә уралды. Галимнәр эштән генә бу ишарәне бик дөрес юрадылар. Хаким Тимер төймә санынча баш кистерәм дип әйтүеннән үзе үк канәгать түгел иде. Чөнки әсир төшкән бичара ил агаларының бер өлеше Ташпулатта, күбрәк өлеше монда. Әгәр дә Тимер үз сүзендә торса, 99 гына баш тәгәрәячәк. Тәхет каршында 107 баш, 8-е исән калачак. Менә нәрсә өчен үрсәләнә иде Тимер. Яу башы тәсбихын кире сүтте дә кесәсенә салырга теләде. Шул чак тәхетнең уң ягындагы күгел таш, атаклы карашы, саклык белән Әмир Тимергә дәште. Солтаным, диде ул, тәсбихыңда әле тагын 8 таш бар. Әмир Тимер гаҗәпсенеп киңәшчесенә күтәрелеп карады. Колының күзендә ул дәһшәтле елмаю күреп, тәсбихына күз төшереп алды. Хөкемдарның ирен читендә усал елмаю барлыкка килде. Чыннан да, бисмилла ташлары белән мулладагы инҗеләр нәкъ 8 дана икән бит. Барысын да мәйданга чыгарыгыз. Берсенең дә башы калмасын, диде хаким. Болгарлар арасыннан ризасызлык дулкыны йөгереп узды. Вәгъдә дөрес, диде Тимер. Карагыз, тәсбихымда 99 алтын төймә, 2 бисмилла анасы бар. Буламы 101? Мулла төйнендәге 6 дана инҗене дә өстәсәк,
Ул зәһәр елмайып куйды. Санап чык, Күгелташ. Күктән йолдыз чүпләүчеләр ничәү? Күгелташ кычкырып әсирләрне санарга тотынды. Һәм бераздан тантаналы сүрәттә 107, солтаным, дип кычкырды. Карар катгый иде. Ул карарны һич кем йомшарта алмаячак. Һич кем кире кайтара алмаячак иде. Хәтта Алла да үз кулларын бу суештан коткара алмас иде. Тфу-тфу, тәүбә, әстәгъфирулла. Әсир болгарлар ике сабый ханзадәне уртага алды. Ни өчен алай эшләде бу аксакаллар? Пушилар, филләр, кыргый җәнлекләр көтүе куркыныч килгәндә үз балаларын көтү уртасына алып яшь буынны саклыйлар. Бәлки, ата-бабадан калган нәсел саклау теләге шулай эшләргә кушкандыр. Ихтимал, ләкин бу аң белән эшләнгән гамәл түгел иде. Алай итеп кенә җанбас хаким Тимердән котылып булмаячагын һәркем белә иде. Әсирләр арасындагы бу хәрәкәт Тимернең очлы күзеннән читтә калмады. Ул йомшара төшкәндәй. Тезләнегез, диде. Болгар ирләре тезләнмәде. Әмирнең әмре куык кебек шартлады. Мәшриктагы ничә ханны, тау султаннарын тез чүктергән, алтын тәхет ханнарын пран-заран китергән Әмир Тимернең моңарчы үзенә буйсынудан баш тарткан әсирләрне күргәне булмады. Икенче тапкыр әмерен кабатласа да, болгарлар тезләнү түгел, селкенеп тә карамадылар. Алар белә, тезләнсәң дә, тезләнмәсәң дә, башлары шашак. Өченче буйрыкта җавапсыз калды. Тимер тәсбихын әсирләр ягына таба селкетеп куйды. Авыр-авыр дисбеләр бер-беренә бәрелеп шылтырады. Шул ишарәне генә көтеп торган сакчылар әсирләр өстенә ябырылды. Иткәнче бишара галимнәрнең ике ханзадәнең кулларын артка кайрып бәйләделәр дә, хан сарайдан тышка алып чыгып киттеләр. Шәһәрдәге исән калган болгар кортларын бала-чага, хатын-кызларны мәйданга куып китерделәр. Хан сарай капкасы янындагы мәрмәр тәхеттә җиңүче Тимер әмир утырып тора. Як-якларына төмән биләр, алардан соң 100 башлар, 10 башлар гаскәр баскан. Баш шабу җәзасын башкару өчен ян-ягын 10 адымга җиткереп, үгез тиресе җәелде. Аның уртасына түмәр тәгәрәтеп керттеләр. Җаллат айбалта тотып, бүкән янына килде дә дога кылды. Быргы уйнатып, барабан какканнан соң, һәр әсир бүкән янына килеп тезләнергә, башын бер як шигәсе белән бүкәнгә куярга тиеш иде. Беренче корбанны алып килделәр. Бу Аксәйет баба иде. Ак сакаллы ил карты тезләнергә теләмәде. Куллары багылы булса да, ул ашу белән ян яктагы сакчыларның берсен иң башы белән этеп җибәрде. Баштан аяк коралланган мәлгун көтелмәгән көчле этүдән бөтенләй тәкмәрләп үк китте. Аксәйет бабаның ничек егылганын карап тормады. Җәһәт кенә икенче сакчының күкрәгенә башы белән урды. Монысы җаллат кулындагы балта йөзенә калак сөяге белән барып төште дә, сыны катып җиргә ауды. Куллары бәйле әсир болгарлар Аксәеткә ярдәмгә ымтынып карады. Ләкин тоткыннарның һәр берсенә икшәр-өчәр батыр куелган иде. Алар урыннарыннан да кузгала алмадылар. Әсирләр Аксәет бабаның бу батырлыгын хуплап, «Һай, Аксәет баба!» дип бер авыздан кычкырырга тотындылар. Ул арада җаллат сакчы мәйтеннән балтасын тартып алды да Аксәет бабаның башына чапмакчы булды. Аксәет башын борып өлгерде. Балтаның иң башына батып керде. Аксәет бабага каян килгән андый гайрәт? Ул аягы белән җаллатның нечкә җиренә тибеп өлгерде. Тегесе куш ушы белән касыгын тотып ауды. Аксәет баба исә балтасын и белән һаман аяк өсте кала бирде. Әмир Тимернең җен ашуы чыкты. Болгар тезләнәчәк түгел икән. Һәр бер карт белән, һәр галим белән булай маташсаң, 107 баш шабу өчен бер көн түгел, 7 көн, 7 төн дә җитмәячәк. Күзенең агы белән генә Әмир Күгелташка бакты. Бусы аңлады һәм яугирләргә ымлады. Әле һаман ни үле, ни тере Аксәет баба янына 2 яугир йөгереп килде дә, берсе арттан калак сөяге астыннан озын хәнҗәр белән Аксәет бабаның йөрәгенә кадады.
Икенчесе иңгә кирип баткан балтаны кайрып алды. Йыгылганда Аксаид бабаның башы түмәргә бәрелде. Ул арада җәллад та аякланды. Тимер бөтен бәләне шул җәлладтан күрә иде. Кәкре кул, тибу генә түгел, синең ул җиреңне кисеп этләргә ташлыйсы бар, дип сукранып алды. Күгелташ Субашны чакырып: "Тиз, 106 кеше асарлык дарага эшләт. Сиңа 5 карыш вакыт", диде. Субаш каядыр чабып китеп барды. Күгелташ тәхет янына йөгереп диярлек килде. "Солтаным", диде ул, "күләгә 5 карыш озайганда дар әзер булыр. Аңарчы тамаша карап алырга кирәк булыр. Ташпулатны яндырырга әмерең бир." Аксак Тимергә бу киңәш ошады. Күгелташ буйруы белән меңләгән гаскәр Ташпулат янына бүрәнә, салам, коры сары, сумала ташый башлады. Шул чак Ташпулат манарасында бер гәүдә күренде. Кемдер: "Габдулла түрә!" диде. Шул мизгелдә әллә нинди могҗиза сыман бер нәрсә булып алды. Ни булганын баштарак Әмир Тимер үзе дә аңламайчарак торды. Менә куллары бәйле галимнәр, ханзадәләр, бәкләр, мирзалар тезгә төшеп, манарадагы Габдулла әмиргә карап, башларын җиргә ырдылар. Аксак Тимернең башына кайнар кан дулкыны китереп бәрде. Аның зиһененнән: "Кем соң монда хаким? Җиңүче дәһшәтле Тимерме, әллә яшен яшәгән, җиңелгән Әмир Габдулламы?" дигән көнчел бер усал уй йөгереп узды. Нәрсәсеннән көнләште соң ул Габдулла түрәнең? Мәгърурлыгыннанмы? Менә шушы бугаулы галим гыламаны да ул тез чүкмәгәне, баш урмаганы, буй сындырмаганы өчен җәзалый түгелме соң? "Болгарларым, балаларым!" дип кычкырды Габдулла түрә. Сәҗдәгә йыгылганнар баш калкытты, ләкин алар тезләрендә кала бирделәр. Ул арада Ташпулат яртылаш агач коры сары белән күмелгән иде. Имән капкаларны бүрәнә, дөмбе тарам белән ватып була югыйсә. Диварларга яртылаш өелгән бүрәнәләр өстеннән Ташпулат түбәсенә менеп, түбәдән эшкә узып та була. Тимер түрә гаскәре өчен бер Ташпулатны алу, йомырканы чиртеп ату белән бер инде ул. Юк шул. Әмир Тимернең жан белән уйныйсы килә. Аңа канлы тамаша кирәк. "Мөселманнар", дигән тавыш ишетелде манарадан. "Миңа рәнҗү тотмагыз. Мин шәфкать сорый алмыймын. Чөнки минем мәрмәр тәхетемә тәһарәтсез килмешәк, аксак кәҗә тәкәсе Тимер җан утыра. Мин ни генә кылсам да, ул барыбер Болгарны җир белән тигезләячәк. Күпме калалар шуңа дучар булды. Рәхим шәфкать сорасалар да харап булдылар. Шәһәрләребез җимерелер, әмма рухыбыз сынмасын дип Аллаһ Тәгаләгә ялварам. Мөселманнар, басып кирүче яугирләр, сезгә эндәшәмен ки, мөселманны суя икән, димәк, кайсыдыр якның берсе чын мөселман түгел. Әлхәмдүлиллаһи, без үзебез мөэмин мөселманбыз һәм мөселман булып шәһид китәрбез. Тимер әмир Күгелташка күз ташлады. Бу караш үрт сал дигәнне аңлата иде. Ташпулатның 4 ягына 4 җирдән бер юлы ут төрттеләр. "Балаларым, бәхил булыгыз. Аксак Тимергә ләгънәт, нәләт", дип кычкырды Габдулла түрә. "Тимер! Жаның Тимер! Малың Тимер! Вөҗданың Тимер! Бу яузлыкларың өчен син узакламый кәкрәеп, тартышып үләчәксең." Ташпулатны ялкын төтен каплады. Мәйдандагы болгарлар яна сәҗдәгә йыгылды. Габдулла түрә гаиләсенең тирләй янып үлгәнен күрмәс өчен шулай җиргә капланды халык. Ни гаҗәп, Аксак Тимер үзе дә янгынга бер генә мәртәбәдә күтәрелеп карамады. Бер ни дә булмагандай тәсбих тарта бирде. Карашы һәр алтын дизбене җентекләп тикшерә, әйтерсең лә бу тәсбихны ул беренче тапкыр күрә иде. Ялкын кешеләрне читкә куды.
Іссіден қашып, бәндәләр, яугирләр мәйданның икенче ягына шықты. Күгелташ бүрәнәләр янып беткәнче янгыннан күзен алмады. «Юк, солтаным», диде ул. «Берәү дә дивар өстендә күренмәде, берәү дә капканы ачмады». «Жаннары жәннәттә булсын», диде әмир. «Амин». Аның тавышы калтыранган кебек тоелды Күгелташка. Гадәттә, күңеле тулып, җылап җибәрергә әзер торган кешенең тавышы шулай чак калтырап чыга торган була. Күгелташның ни гомерләр бергә яшәп, ни кадәр юллар йөреп, 7 иглимнең 5-сен әйләнгән якын киңәшчесе, табындашы, яудашы булып та, әмирнең тавышы калтыранганын, күзенә яшь килгәнен күрмәде. Әнә шулай каты бәгырьле булганы өчен дә ул аны хөрмәт итә, аның алдында кан калтырап тора. Күгелташ ихтыярсыз тәхет ягына борылды. Аксак Тимернең бер күзендә мөлдерәмә тулып яшь бөртегеленеп тора иде. Кирфекләр йомылса, ул яшь бөртеге һичшиксез тәгәрәп төшәчәк. Ул яшьне бүтәннәр күрмәсә дә, Күгелташ күрәчәк. Кырыс хуҗаның җылаганын күрү ул зур җинаят. Күгелташ сихерләнгән кебек якты дөньяга чыгып та тама алмый гаҗиз булган әлеге күз яше бөртегенә карап каткан. Тимер әмирнең бугаз төйре бер өскә менеп, бер аска төште. Рәхимсез җанбаз әмир Тимер әнә шулай әче төйер йотты. Нәрсә булды соң бу Күгелташка? Җылан авызына карап ихтыярсыз калган бакадай ул һаман кымшанмас булып басып тора. Шул чак Тимер уянып киткәндәй булды. Ялгыш ирексездәй кирфекләрен кагып алды һәм ятим күз яше кара янган тутлы бит буйлап тузанны, кирне юып, үзенә юл салды да җирән сакал арасына кереп югалды. Күгелташка «Туктат янгынны, сүндер», дип әйтәсе килде аның. Тик әйтергә өлгермәде. Әйтергә тиеш түгеллеген аңладымы, әллә соң икәнен шамаладымы? Коры наратлар, кипкән салам, сыйык сумала гөлт итеп бер юлы кабынып китте. Ни өчен ул җылап утырасың әле? Күпме жан кыйган сугышчы Тимер, берсеннән-берсе вәхширәк җаллатларны үз күзе белән күргән Тимер менә хәзер җибеп утыра. Болгар каласы бай иде. Осталары нинди генә сарайлар, манаралар төземәгәндә, галимнәре нинди генә фәннәр өйрәнмәгән, шагыйрьләре нинди генә кыйссалар язмаган, кара халкы иген иккән, тук көр яшәгән, яугирләре Сүбүдәйнең борынын канаткан. Батыр халыкның даны бөтен җиһанга таралган. Нигә кирәк булды соң аңа янгын? Тезләнергә теләмәделәр, диде ул, башкаларга ишетелерлек итеп. Габдулла мәетенә сәҗдә итә халык. Миңа артларын туңкайтып, Габдулланың көлөнә, туфрагына башыралар. Гәрлек бит, илаһым. Я, ни була инде күңел өчен бер генә шәфкать сорасалар, баш урсалар була иде бит инде. Мәгърурлар имеш. Бер бөртек күз яше сакал арасындагы кир тузанга тиз сеңде. Күгелташ, бу мизгелдә юкка карадың син тәхет ягына. Юкка карадың. Күгелташның бер тамчы яшь бөртеген күреп алганын Аксак Тимер шундук аңлады. «Дарлар кайда?» дип акырды хаким. Күгелташ хатасын аңлаган иде инде. Әмма соң булды шул. Әмир Тимер үзен белештермәенчә тәхетеннән сикереп төште дә, ике атлап, бер тыйтаклап Күгелташ янына атылып килеп җитте. «Дарлар кайда?» дип кабатлады ул ярсып. Күгелташ ишелеп төшәрдәй булып каушаган иде. Ни әйтергә дә белмичә «Дарлар» диде ул, ләкин сүзен тамамлап бетерә алмады. Аксак Тимер сәламәт аягы белән эченә китереп типкәч, бөгелеп төште. Күгелташ авып калды. Аксак Тимер тыйтак-тыйтак атлап килде дә, Болгар иленең сәҗдәгә киткән акыл ияләрен кылычы белән тураклый башлады. Каян килгән аңа шундый җигәр? Аның җене чыккан иде. Әнә шул аңа ярдәм итеп йөри бугай. Кылыч муен сөякләрен сизми дә, силтәнгән саен бер баш гәүдәдән җиңел генә аерыла бара. Киселгән баштагы ике күз иң элек мәгънәле итеп үзенең үтерүчесенә карый. Гәүдәдән ал кан ургылы бага, баш муеннан инде кап-кара кан чыга. Кан агып беткәч, күзләр тыныклана,
Кабаклары ярым ябыла, авыз әкрен генә ачыла, тел яртылаш чыга да, теш казнасы телне шытырдатып кыса. Бүтін гаскәр мәйданга җыелган, барлык халык Аксак Тимернең җенләнеп, кылыч айкаганын бер сүзсез тораташ калып карап тора. Тавыш тын юк, куплау да, каргыш та, бер аваз ишетелми. Бары тик җен куәте илә Әмир Тимернең кылыч белән кизәнгәне, шапканда кых, хек дип үзенә гайрәт биргәнлеге генә ишетелеп китә. Күгелташ сыны катып, тыны киселеп ятканнан соң әкренләп хәл алды да, «Дарлар!» дип кычкырды. Мәйданга бер-бер артлы дар агачлары китереп бастырдылар. Тимер Әмир бер туктамыйча алгы рәттәге әсирләрнең башларын кисеп бетерде. Шул чак Әмирнең карашы балтасын бүкәнгә шабып, аның сабына таянып торучы җәлладка төште. Күз йомган арада булып алды бу хәл. Моны берәү дә искәрми калды. Аксак Тимер кеше күрмәс тизлек белән кылышын кизәнеп җибәрде. Җәлладның башы бүкәнгә дыңкылдап барып төште. Гәүдә аяк өсте калды. Тимер алдына-артына карамаенча хан сарайга таба китте. Аны карашылар мең башлар чолгап алды. Җәлладның башсыз калган гәүдәсе исә бер ара берни дә булмагандай төз генә басып торды. Уң кулы белән балта сабын шатырдатып кыскан, башсыз муеннан кан сиптерә. Кинәт кенә кул балтаны бүкәннән кайрып алды да, башсыз гәүдә әйләнчек сарык сыман бөтерелә башлады. Бөтерелү шул кадәр куәтле, дәһшәтле иде ки, балта очып китсә, кимендә 5-6 кешене үтерәчәк иде. Мәйдан халкы гыйфриттән качкандай як-якка чәчелде. Бары тик бугаулы әсирләр генә урыннарыннан кузгалмады. Аксак Тимер үз иярченнәре белән хан сарайга кирип җитмәгән иде әле. Курку тавышларына шыр-шуга борылып караса, мәйдан бушап калган. Күпме куркыныч, күпме үлем күргән сугышчылар да, шәһәр халкы да юк. Сакчылар да күренми. Күгел ташта каядыр китеп югалган. Мәйдан уртасында бары тик бөтерчектәй җәллад гәүдәсе генә әйләнә. Хәтәр күренеш иде бу. Әмир ни әйтергә белмәенчә аптырап басып торды. Якыннары да сихерләнгән кебек хәрәкәтсез катып калган иде. Җәллад гәүдәсе бөтерелеп, мәйданнан тәхет ягына таба килә башлады. Юлында тәхет очрамаса, ул һичшиксез туп-туры хан сарайга таба киткән булыр иде. Әмирнең якыннары түрәләрен саклыйсы урында йөгереп хан сарайга кирип пысты. Аксак Тимер бер үзе ишек төбендә басып калды. Башсыз гәүдә кулындагы балта күз ярмәстәй тизлек белән ышкынып, хан мәчеткә таба ачты. Балта кояш нурларында Аксак Тимернең күз явын алып балкыды. Әмир югалып калды. Ул да булмады, нидер шартлап сынды, тимер томыр тавышы дөпелдәгән авызлар мәйданны тутырды. Кемдер ах итте, әстәгъфирулла, Аллам сакласын кебек курку сүзләре ишетелде. Әмир күзен йомгалап угалап алды. Ул аңына килгәндә, башсыз гәүдә ишелеп төшкән. Кан тибеше кимегән иде. Хан мәчетнең манара очындагы алтын аегына очып төшкән. Яугирләр алтын айны күтәреп, хан сарайга таба килә иде. Җәллад гәүдәсе тартышудан туктап бетмәгән иде әле. Әллә каян күгел таш килеп чыкты. Дарчылар жаза мәйданы әзерли башлады. Аксак Тимер уйга калды. Берәм-берәм хан сарайга кирип качкан ирләр дә чыга башлады. 2 яугир алтын айны Аксак Тимер аягы астына салды. «Күтәрең!» диде Әмир. Яугирләр аны күтәрде. Аксак Тимер игътибар белән айны караганнан соң үз алдына. «Нинди куәт!» диде. Нәрсә турында әйтте ул? Берәү дә аңламады. Башы киселгән җәллад кулыннан ышкынган балтаның алтын айны кыеп төшүенә сокланып әйттеме ул? Әллә Болгарның каладагы иң шөһрәтле бай мәчетенә сум алтыннан эшләнгән ай куйдырырлык куәтле дәүләт булуына ишарә иттеме Әмир? Һәм үзе эштән генә уйлап куйды. Тикмәгә генә түгел бу хикмәт. Үлгән кешенең изге мәчет башындагы айны кыеп төшерүе бер яман хәбәргә булмагае. Алыргамы бу алтын айны, алмаскамы?
Менә нәрсә уйландыра иде Аксак Тимерне. Ниһаять, ул яугирләргә: "Казнашыма илтегез!" диде. Алтын айны күтәреп яугирләр сарайга кереп китте. Мәйданның ширеге уйышкан кан белән капланган иде. Киселгән башлар, башсыз гәүдәләр янында кигәвен, чебен, карга, шыпшык мәшкилә. Арбага төяп пышкы чүбе ком алып килделәр, йөкләрне уйышкан кан диңгезенә аудардылар. Куллар кан сеңгән чүпне, комны янә кабык арбага төяделәр. Күгелташның каударлануы нәтиҗәсез калмады. Мәйданның коры урынында йөзләп кеше асарлык дар агачлар әзерләнеп бетте. Аксак Тимернең кеше асу тамашасында катнашасы килми иде инде. Булды, җитте. Тәэсирләр шактый куәтле булды ки. Ул хан сарайга таба борылган иде. Кемдер? Ай Алла, әстәгъфирулла, диде. Курку катыш аптыраулы тавышлар ишетелеп, хаким кинәт артка борылды һәм күрде. Мәйдан халкының күз карашы янып, каралып биткән Ташпулат ягына юнәлгән иде. Ул үз күзләренә үзе ышанмады. Күптән түгел генә Габдулла әмир басып торган манара башында затлы күлмәк, калфак кигән бер кыз бала басып тора иде. Габдулла әмирнең иң сөекле кызы Гайшә бәгим, диде Күгелташ. Аксак Тимер баягы мажараларны, куркуларны ва Күгелташка булган зәһәр ашуында онытты. Аны ике нәрсә сихерләгән иде. Ничек бу нәфис яшь кыз янмый калган? 7 иклимнең 5-сен аркылыга буйга кичкән, дөньяның иң гүзәл хатыннарын татыган, нәфис затларга булган сихерле тартылуларның сиренә төшенгән, һәр тармар ителгән илнең иң гүзәл бикәчләрен үз хәрәменә тутырган Тимер әмир чынлап та хайран калган иде. Юк икәнле Ходаем, мөгъҗизалар әле бетмәгән, серләр әле ачылып җитмәгән икән. Сөйләш, диде ул Күгелташка. Ләббәй солтаным, диде Күгелташ, кыз ягына авызын сузып, ике ушыннан быргы ясап кычкырды. Әмир Габдулла кызы Гайшә бәгим, Әмир Солтан Тимер сине үз хузурына чакыра, бире төш. Әмир Солтан Тимер, дигән тавыш ишетелде югарыдан. Бән сәнең хузурыңа төшәрмен, әмма бәнем шартым бар. Әйтсен, диде Аксак Тимер. Кызның гүзәллеге, серлелеге әмирне бер әсир итсә, кыюлыгы, тавышының матурлыгы аны кабат әсәрләндерде. Мәйданда, диде Гайшә бәгим. Сәнең аяк астында бәнем ике ир туганым, шаһзадәләр, Алтын бәк белән Галим бәк бугауда газап чигәләр. Аларның башын исән калдырып, күзем алдында еракка затсаң, бән сәнең хузурыңа төшәрмен. Яна да бәнем белән сау сәламәт калган төпшегенем Сөйен бәк бар. Вә дәхи аны да исән кылсаң, ни кушса шуны башкар, диде әмир. Күгелташ баягы хатасын юарга тырышып, җәһәннәмгә төшәргә дә разый булып, әмерне үтәргә атылды. Иң көр, иң җитез чабышкыларын алып килделәр. Аннары Алтын бәк белән Галим бәкнең бауларын шишеп, ияргә менгезделәр. Алтын айны китерегез, дип боерды Тимер әмир. Аның ни теләгәнен аңламыйча, якыннары бер-беренә карашып алдылар. Тастаракайлар, дип кычкырды әмир. Алтын айны хуҗаларына багышлаңыз. Яугирләр хан сарайга кереп, казначыдан алтын айны алып чыктылар. Ияренә бәйләңез, диде түрә. 3 көнлек әүкат, тулымнарына су кыйыңыз. Ниһаять, бар да әзер булды. Манарадагы кыз түбәндә ни нәмә эшләгәнне диккать белән багып торды. Аксак Тимер бар дөньясын онытып, Гайшә бәгимне күзли иде. Хәзер ул кыз: "Әмир Тимер, җәмгы тоткыннарны да азат кыл, ярты дәүләтеңне бәңә багышлаң", дисә дә разый булыр иде. "Урманга кадәр алар үзләре генә китсен", диде Гайшә бәгим. Авызлыкларын шәйнәп биеп торучы атларның тизгеннәрен ышкындырдылар. Мәйдандагылар айырылып, җайдакларга юл сапты. Алтын бәк белән Галим бәк атларны тыя төшеп, "Гайшә апакай, хушың, бәхил бул", дип кычкырдылар да тизгеннәрен бушаттылар. Һәм ярсу атлар ике ханзадәне алып, мәйданнан урамга, урамнан кырга аргылды. Шуннан да сабыйларны куа чыгушы булмады.
Урман аларны үз кочагына алгач кына Гайша бәгим манарадан юк булды. «Тиз булыгыз!» диде Тимер. Берничә яугир Ташпулатка ыргылды, янып бетә алмаган имән капкаларны корыклар белән аралап, юл сабып эшкә уздылар. Юкка хафаланган Аксак Тимер. Кыз качмаганда, үзенә үзе кул да салмаган икән. Яугирләр кергәндә, ул итәгендәге энесен кочагына кыскан килеш сандык өстендә утыра иде. Әмирнең борнына көл, кисәү, көйгән май исе килеп бәрелде. Мунча ташыдай кызган диварлардан гыртлак үпкәләр пешәрлек кайнар һава бөркелә иде. Һәм, ни гаҗәп, Гайша бәгимнең өс башында ник бер тузан бөртеге, көл корым булсын? Бу кыз изгедер. Шуңа күрә янмагандыр дип шиккә калган иде Аксак Тимер. Яугирләр Ташпулатка кергәч кенә хәлне аңладылар. Пулат эчендә, уртада, тәрәзәсез бер генә ишекле калын диварлы яшерен бүлмә бар икән. Шул бүлмәнең идән астында бер-ике кеше сыярлык кына куыш ясалган. Әнә шул куышка Габдулла әмир төпчек угылы белән иң сөекле кызын кертеп, үзе якыннары белән яны бүлгән булып чыкты. Кызны Хансарайга озаттылар. Аксак Тимер көндүзге яу, кырылыш һәм дәһшәтле вакыйгалардан соң мунча кереп эчке бүлмәгә үтте. Күп тә узмады, аның янына Гайша бәгимне китерделәр. Яу артыннан арттагы тирмәләрдә йөрүче кәнизәкләре Гайша бәгимне юындырып, гатырша вә дәһи җуфар майы белән уып, судай уйнап торган чин ефәгенә урап, түрә янына иңдерделәр. Кызны түрә янында калдырып, кәнизәкләр тавыш-тынсыз гына юк булды. Әмир ефәк төргәккә бакты. Кыз йөрәгенең тибешенә ефәк җылкылдап куя, кыз сулышыннан агым судай дулкынлана иде. «Курыкма», диде җиңүче. «Энеңә һич ни булмас. Ул да синең илә Сәмәркандка барыр». Гайша бәгим дәшмәде. Ул кара тәкъдиренә ихтыярый буйсынган, җиңүче түрә ни кылса, шуңа разый булган кыяфәттә иде. Үзе өчен ул инде битараф. Алтын бәк белән Галим бәкнең Казан елгасы ягына китүләре, Сөен бәкнең дә исән калуы аның өчен иң сөенечлесе иде. Язмыш ни әйтер бит әле? Алла кушса, бәлки, күрешергә дә насыйп булыр. Амин бүрек. Иртән таң беленер-беленмәстә Аксак Тимер бөтен явын күтәреп, хәрабәле бөек Булгардан качып киткәндәй ашыгып китте. Үзе җимергән калалардан ул канәгать китә иде. Ни сәбәп, ул Булгардагы бу бөек җиңүенә сөенмәде. Шым басты аның куркусыз күңелен. Аксәет бабаның үлем шаукымыннан курыкмавы да, башы кисек җаллатның балта тотып аңа килүе дә, Габдулла әмирнең каргышы да, янмый калган сылу кыз да аны нык әсәрләндергән, күңел түренә шом салган иде. Аксак Тимер явы артыннан күтәрелгән тузан ярты күкне каплады. Булгар каласының анда-санда исән калган манаралары, көл, мәет, кисәү арасында шашып йөрүче бер өер бәндәләрнең каргыш авазлары озак көннәр, озак еллар аның колагында яңгырар әле. Сөембикәгә илтүче икенче сукмак. Алтын казан. Риваят. Булгар хан бабаларыбызның берсе Идел дәрьясы белән исемсез бер елга кушылган урынны сайлап, шунда бик матур шәһәр корырга ният иткән. Бу елгадан су алганда хезмәтчеләр ханның алтын казанын төшереп җибәрәләр.
Менә шуннан соң исемсез бу елганы Казан елгасы, Казан су дип атыйлар. Шул елга ярына салынган каланы да Казан дип йөртә башлыйлар. Канатлы җылан. Риваят. Бер вакыт Саин хан яңа шәһәр корыр өчен җайлы урын эзли чыккан. Йөри торгач, ул 2 елга арасындагы тауны күргән. Ләкин бу тауда бик күп җыланнар яши икән. Ханга ничек итеп җыланнардан котылу чарасын әйткәннәр. Тауны коры чыбык, салам белән урап алып, ут төртергә кирәк дигәннәр. Һәм шулай эшләгәннәр дә. Барча җыланнар да янып үлгән, әмма ялкын төтен арасыннан канатлы җылан очып чыккан. Ул астагы кешеләргә карап, «Мин аждаһа булып өстегезгә кайтачакмын» дигән дә очып киткән. Казан каласы әнә шул җылан тауга салынган диләр. Гади җылан 100 ел яшәсә, аңа канат үсә икән. Канатлы җылан 1000 ел яшәсә, аждаһага әверелә. Аждаһа 1000 ел яшәсә, юхага әйләнә ди. Казан салынганга 1000 еллап дип әйтәләр. Димәк, аждаһа озакламый Казанга һөҗүм итәчәк икән. Этләргә калачак шәһәр. Риваят. Хан әйтте: "Менә ошбу урынга яңа кала сала башлагыз. Иртәгә таң аткачта нигез салырсыз. Мин торганчы бина әзер булсын. Шартым шулдыр ки, иң беренче юлыгызда кем очрый, шуны суеп, шәһәр нигезенә гәүдәсен салырсыз. Фәрманым үтәлмәсә, җәмгыгызның башын кистерәм." Яктыра башлагач, төзүчеләр бина корылачак урынга киттеләр. Аларның каршысына бөек ханның бердән-бер угылы килә иде. Нишләргә соң? Ханзадәне үлтерсәк, хан безне үлтерер. Ханзадәне нигезгә салмасак та, фәрманны тотмаган өчен безне үлем көтә. Иң яхшысы, без бер этнең канын агызып, мәйтен нигезгә салыйк дип киңәштеләр дә, ниятләрен эшләделәр. Бина корылып биткәндә, шатырыннан хан чыкты. Мөхәндисләр янына килде. Ул гаҗәеп матур бинаны күреп хайранга калды. Төзүчеләрне мактады һәм диде ки: "Я, мөхәндисләрем, гызрымны башкардыгызмы?" "Башкардык, хан", диде кыручылар. "Иртүк очраган бер кулыңны корбан итеп төпкә салдык", дип, алар эт каны тамган җирне күрсәттеләр. Хан бу эштән разый булып китте. Ләкин дөрестлек өскә чыкты. Эшнең ничек булганын шымчылар ханга җиткерде. Хан бөтен төзүчеләрнең башын шаптырды да әйтте: "Нигезгә сез эт күмдегез. Бу шәһәр этләргә калачак икән", диде. Шәҗәрә. Казан ханлыгының кайчан корылганлыгы турындагы хәбәрне мин урыс китапларыннан да, Казан ел язмаларыннан да тапмадым, дип яза Казан ханлыгы турында хикәят китабының авторы. Шулман Иделе ярында иске Бряхов шәһәре бар иде. Шул шәһәрдән Саин хан килде. Шәһәр салыр өчен җайлы урын эзләп тапты һәм 1177 елның җәендә шул урынга Казан каласын корып куйды. Шиһаб Мәрҗәни бу кешене Ибраһим хан дип саный. Саин хөрмәтле дигән сүз. Иске Казан һич шик юк ки, күп гасырлар алдан салынган. Кемнәр анда түрә хан булып идарә иткән, безгә мәгълүм түгел. Алар күп булган. Тарихта калганнары менә булардыр. Хәсән хан. Кайбер галимнәр уенча, Казан атамасы Хәсән хан исеменнән алынган. Борынгы бу бабабыз исеме белән 1368-нче, 1374-нче, 1376-нчы елларда акча сугылган. 1376 елда урыс кенәзе Константин оглы Дмитрий Казанга һөҗүм итә. Җимерә, талый.
Бу сугышта Хәсән хан туганы Мәхмүд белән урысларга әсир төшә, һәм алар зур шартлар, күп түләүләр бәрабәренә азат ителәләр. Хәсән ханның каберенә куелган таш 19-нчы гасырда исән була. Аны Казан шәһәренең Әрхәрәй йорты капкасы янында табалар. Галим Бәк хан. Болгар ханы Габдулла угылы. 1388 елда Болгарда туган. 1445 елда Казан тәхетендә чакта үтерелгән. Улуг Мөхәммәд хан. Киң күңелле, гайрәтле адәм була. Василий II 1432 елда Алтын Урдага Улуг Мөхәммәд ханга ялварып килә. Атам 1-нче Василий вафатыннан соң агам Юрий миннән тәхет даулый. Мәскәү тәхетенә мине бөек кенәз ит, ди. Улуг Мөхәммәд хан аны бөек кенәз итә. Улуг ханга мәңге тугры дус булырга Василий ант ишә. Мөхәммәд хан аны олы хөрмәтләр күрсәтеп узата. Ләкин дөнья үзгәрә. Улуг Мөхәммәд хан сарай тәхетеннән кашып китәргә мәҗбүр була. Ул якыннары белән Василий дустына ярдәм сорап Беләү шәһәренә килә. Ярдәм урынына Василий 30 меңлек гаскәре белән Улуг Мөхәммәд хан өстенә һөҗүм итә. Сугыш башланыр алдыннан хан элеккеге дустына ялвара. Монда балаларым, хатын-кызларда, карт-коры, минем кылыч тотарлык нибары 1000 кешем бар. Зинһар, сугышма. Җибәр безне, мин кире китәм, ди. Ләкин Василий аның ялваруына колак салмый. Сугыш башлана. Әмма кенәз хурлыклы рәвештә җиңелә. Улуг Мөхәммәд хан 1000 җигете белән 30 меңле гаскәрне тармар итә. Җиңсә дә хан бу урында калмый. Казан ягына таба юл тота. Улуг хан шунда шатыр кора, ләкин Василий һаман аны эзәрлекли, һөҗүм итә. Бу сугышта да Улуг Мөхәммәд хан уллары Мәхмүд, Касыйм белән урыс гаскәрен кыра. Василий каты яраланып, үлем хәлендә әсир төшә. Улуг Мөхәммәд хан монда да улы булып кала. Ул Василийны үтерми, давалап, мул акча бәрабәренә азат итә. Улуг Мөхәммәд хан белән батыр угылы Мәхмүд ханзадә Казанда төпләнергә уйлыйлар. Бу вакытта Казан тәхетендә Габдулла хан угылы Галим Бәк утырган була. Шул елда ук 1445 елда ихтимал шушы сугышта Улуг Мөхәммәд хан да вафат була. Мәхмүд хан. Улуг Мөхәммәд ханның 1-нче угылы Мәхмүд хан идарәсендә Казан ныгый, сәүдә эшләре алга китә. Ул тәхеткә утырганда 1446-1466 елларда Мәскәү белән зур сугышлар булмый. Мәхмүд хан оста сәясәтче икәнен таныта. Аның вакытында Казанда ярминкә сәүдәсе башлана. Мәскәү Казанга ясак түләп тора. Шулай гөрләп яшәгәндә Мәхмүд хан кинәт сәер шартларда үлеп китә. Хәлил хан. Мәхмүд хан угылы. Тәхеттә бик аз утыра һәм бик тиз сәер шартларда вафат була. Сарайдагы астыртын сәяси мөхит корбаны булгандыр шәт. Ибраһим хан. Мәхмүд ханның 2-нче угылы. 1468 елдан 1479 елга кадәр идарә итә. Иң куәтле батыр, акыллы ханнарның берсе.
Ул ханлык иткән заман Казан дәүләтенең иң югары шөһрәткә ия вакыты. Ибраһим хан мәшһүр Нурсултанның ире. Бу никахтан Мөхәммәд Әмин, Габдел Латиф ханзадәләр туа. Ибраһим хан вакытында Мәскәү кенәзе Иван 3-нче сугыш ача. Зур югалтулар белән булса да, Ибраһим хан баскынчы гаскәрне җиңеп, ватаннан куа. Гали Илһам хан 1479-1487 еллардагы хан. Ибраһим ханның Фатима солтаннан туган улы угылы. Ибраһим ханның Нурсултаннан туган угылы Мөхәммәд Әмин ханзадә белән алар һич тыныша алмый. Тәхет өчен талаша башлыйлар. Бу талашка Мәскәү килеп тыкшына. Казан эшләре эштән какшый. Идарә чынлыкта Мәскәү яклылар кулына күчә. 1487 елда Мәскәү Казанга һөҗүм итә. Татарлар җиңелә. Гали хан анасы Фатима бикә, хатыны, туганнары, бик күп якыннары белән әсирлеккә төшә. Әсирләрнең барысын бергә богаулап Мәскәүгә озаталар. Ибраһим ханның угыллары Ходайкыл һәм Мәлик Таһир ханзадәләрдә кыллыкка алына. Гали хан төрмәдә үтерелә. Ходайкыл ханзадә шукына, Петр исемле булып китә. Таһир ханзадә шукынудан баш тарта. Үзе үлгәч, бәлки үтерелгәч кенә, ике баласын, хатынын шукындыралар. Мөхәммәд Әмин хан, Әҗем хан 1470 елда туган булуы ихтимал. Ибраһим хан угылы. 1487 елда абыйсы Гали ханны җиңеп, әсир иткәч, аны Мәскәү үз кулы белән тәхеткә утырта. 1496 елда Сибир ягыннан күп гаскәр белән килеп, Мамык ханзадә Мөхәммәд Әмин ханны Казан тәхетеннән куа. Җиңелгән хан Мәскәүгә кача. Мамык хан. Сибир ханы Шәйбани тукымыннан. Булдыксыз бу җилкуар Казан тәхетендә озак утыра алмый. Хан булу сәгатеннән ул дәүләт казнасын, халыкны талый башлый. Ул гына җитми, Арша шәһәрен талар өчен яуга чыга, ләкин кала халкы бу килмешәккә каршы каты тора. Уңышсыз сәяхәттән кайтканда, ханның борын төбендә Казан капкасын ябып куялар да, Мамыкны Казаннан куалар. Шулай кашып, Нугай ягына таба барганда, 1497 елда ниндидер гауга чыга һәм Мамык хан шунда үтерелә. Габдел Латиф хан. Ибраһим ханның Нурсултаннан туган угылы. Габдел Латиф хан тәхетне алгач, Мәскәү ачыктан-ачык Казанның эчке тышкы эшләренә тыкшына башлый. Казанда Мәскәү шымчылары тамыр җәя. Тора бара, Латиф хан сәясәтен үзгәртә, мөстәкыйль яшәргә омтыла. Мәскәү моңа җавап итеп, 1502 елда Иван 3-нче күп гаскәр белән Казанга һөҗүм итә. Габдел Латиф ханны әсир итеп, Белоозеро төрмәсенә ябалар. Аны 1518 елда гына азат иткән булып үтерәләр. Мөхәммәд Әмин хан. Иван 3-нче Габдел Латифны төшереп, аның урынына янә Мөхәммәд Әминне утырта. Әҗем хан бу юлы бик оста идарә итә башлый. Мәскәү белән араны бозмыйча ул мөстәкыйль яшәргә тели. Тик Мәскәүгә генә бу ошамый. 1506-1507 елларда Мәскәү сугыш башлый.
Казан йортына бихисап күп зарар китерә. Әҗем хан тырышлыгы аркасында озак вакытларга Казанда тынычлык урнаша. Сөембикәгә илтүче 3нче сукмак. Мөхәммәдияр. Сак бул. Аллаһ юлында үтерелгәннәрне үлгәнгә хисаплама. Алар Аллаһ янында тередер. Коръән 3нче сүрә 169-нчы аят. Кара кош. Күптән инде байтактан күренә башлады ул кара кош Мөхәммәдиярның күзенә. Канатларын бер дә талпымыйча, озак оша кара кош. Очмый ул. Бөек дәрья, күк гөмбәзенә күренмәс җеп белән тагылган кебек, канатларын һич җилпемәс рәвештә гел бер түгәрәк буйлап әйләнә дә әйләнә. Ара-тирә башын боргалап ала. Аның җәһәт кенә баш борганын күз йомган арада күрми дә каласың. Койрыгы сизелер-сизелмәс калтырана. Әйтерсең лә, каурый койрык йомшак җилдә шулай тирбәлә. Юк, җилгә давылга гына җилферди торган койрык түгел ул. Кара кош үзе шулай итә. Үз ихтияры илә юнәлешен үзгәртә. Түгәрәктән чыкмас өчен үз гәүдәсен койрыгы белән шулай кирәк якка бора. Күктә ул хуҗа. Аста нәрсә бар? Кем кая бара? Кайда күпме мал, кайда үләксә, кайда мәйет сөлдә ауный? Барысы да кара кош күзендә. Кара кошның күктә дошманы юк. Бөркетләр, тилгәннәр, каршыгалар, турымтай лашыннар, тышкан ябалаклары кара кош өчен һич тә янау яу була алмый. Шуңа күрә ул бер кайчанда кабаланмый. Кара кошка дөнья чиксез мәрхәмәтле. Азыкны ул аулап яулап алмый. Азык аңа үзе килә. Кешеләр бер-берен яу-яу булып кырып салган дала кырларда йөзәрләгән, меңәрләгән җансыз гәүдәләр аунап кала. Ат дия үләксәләре, бихисап җансыз мәетләр, кара кошның туй табыны. Илне бөек мур кырган заманнарда кара кошка бәйрәм, көн сайын бәйрәм. Әдәмнәр кай вакыт кан кардәшләренең җансыз гәүдәләрен җирләмиләр, җирләп өлгерә алмыйлар. Мур заманында да хайван үләксәләрен каплап күмеп китәргә әдәмнәрнең куллары да, күңелләре дә, җигәре дә җитми. Шүл дала буйлап кәрваннар бара. Кәрван узган юлларда үлгән кешеләр, дөя ат үләксәләр кала, кала мәетләр. Соңра мәет урынында кыры сөякләр, сөлдә генә тырпаеп торачак. Кара кош сабыр гына кәрван тирәли оша. Ашыкмый ул. Кәрванда көчкә атлап баручы каранар бар. Бу карт дөя һичшиксез йыгылачак, озакламый йыгылачак. Йыгылган каранарны хуҗасы кыйнап та карар. Юма сүзләр дә әйтер. Ләкин дөя тормаячак. Хуҗа каранарның йөген шишеп башка хайваннар сыртына салачак. Кәрван янә кузгалыр, җансыз каранар муенын сузып, телен аркылы тешләгән килеш мәңгегә шунда ятып калыр. Кара кош як-ягына алак-ялак карангалап алыр да, шүл бүреләр күренмиме, кымаушаулап йөрүче башка берәр җан иясе юкмы янәсе дип, салмак кына бер талпынып, әйләнгән сайын түгәрәкне кыса-кыса, ниһаять каранар үләксәсенең башына төшеп кунар. Иң беренче булып дөянең күзе кара кошның бугаз бүксәсенә кереп урнашыр. Ирен борыннар белән бугаз бүксә тулгач, кара кош салмак кына очып китәр, аннан оясына кайтып җимне балалары алдына бушатыр. Бушатыр да янә каранар гәүдәсе ягына ашар. Ул килгәнне күреп, дала тышканнары як-якка сибелер,
Озакламый әнә шулай алмаш-тилмәш дөяне кимерә шуқый торгач, бу урында коры сөлдә, кабыргалар гына тырпаеп калыр. Шушы кабыргалар юлчыларга адашмас өчен ара билгеләүче бер ишарәт булып хезмәт итәр. Көне буе юлда килеп арыган юлчылар кәрванбаштан «Каранар үлгән җиргә җитәбезме әле?» дип сорарлар мөгаен. Дөя сөлдәсен узып, бер тәүлек җир киткәч, уңга борылсаң, таш кишүгә чыгарсыз, дип адашканнарга юл өйрәтерләр. Сугыш кырында туй ясау каракошның иң яраткан шөгыле иде. Кырылыш туктаганнан соң, караңгы төшеп, исән калган яугирләр йокыга талгач, каракош бөтен кан кардәшләрен яу кырына алып килә. Кичтән үк һәр козгын оясы үзенә берәр батыр мәетен сайлап куя. Таң беленер-беленмәс, яугирләр каты йокыда чакта, әрдәнәләп өелгән мәетләр өстендә үләксә козгыннарының мәхшәр туе башлана. Һичкем кумый козгыннарны. Һичкем алар өчен куркыныч түгел. Җиңелгәннәр богауда, җиңгәннәр изелеп йоклый, җәрәхәтлеләр ыңгыраша, яшәү өчен көрәшә, аларда козгын, мәет кайгысы юк. Каракош әнә шул чакны бик тә сөенеп көтә. Таң атып беткәндә, кояш чыгар-чыкмас, козгыннар өстә яткан батырларның күзләрен, ирен-борыннарын шуқып бетергән була. Кешеләр, кан кардәшләр бер-берсен суйганда, үләксә козгыны каракош нәселе яшәячәк, ишәячәк, куәтләнәчәк. Мөхәммәдияр белә ул каракош нәселен. Бу козгынны да таный ул. Башка бөркет козгыннарга караганда, бусы алагаем зур. Каурый канатлары да шем-кара. Түбәннәнрәк очканда, кара зәңгәрләнеп йылкылдап күренеп кала аның канат очлары. Ләкин каракош сак йырткыч. Аска бик сирәк төшә. Ук җитмәс биеклектә ул хуҗа. Хикмәт каракошның каурыйлары кара булуында да, алагаем зурлыгында да түгел. Башка козгыннардан үзгә буларак, аның муйнында кеш тиресенә охшаш пустау якасы бар. Бу йонлы яка каракошның үзенә бик тә килешеп тора. Хикмәт әле ул матур муен яка янында да түгел. Хикмәт менә нидә. Мөхәммәдияр каракошны ерактан, бик ерактан күрә. Күктә бер нокта гына булып оча ул. Вакыты белән ул ноктаның түгәрәкләп әйләнә-әйләнә очканы күзгә чалына да, бөтенләй күренмәс була. Димәк, каракош үзе дә бик өстән, бик ерактан күрә ала. Әллә ничә тапкыр Мөхәммәдияр дус-ишләренә дә, бүтәннәргә дә каракошны күрсәтеп караган иде. Күрүче булмады. Саташа Мөхәммәдияр үзенә юк әйбер күренә башлаган дип уйлаганнардыр инде. Бәлки, шаярта бу дигәннәрдер. Шуннан соң ул ачык аңлады. Биектәге, ерактагы мәһәбәт куркыныч каракошны, дала чүлнең дәһшәтле падишасын бары тик Мөхәммәдияр гына күрә икән. Кояш тирәли салмак сабыр гына очып, бөтен даланы, урман суларны күзәтеп, бөтен дөньяга мин баш булачакмын. Бөтенегезнең нур атып торучы күзләре минем карнымда булачак. Сез һәммәгездә миңа булачак дигән кыяфәттә мәгърүрәнә очып йөрүче бу каракошның бүтәннәр күзенә күренмәгәне мәгълүм иде. Шуннан соң Мөхәммәдияр бер кайчанда, бер кем янында да каракош турында сүз кузгатмады. Биектәге нокта тагын юкка чыкты. Мөхәммәдиярның хәле әйбәтләнә башлады кебек. Тик урыны бик җайсыз. Җитмәсә, аркан бау иң башын кырып суеп бетергән. Күрәсең, ул бихуш булып ятканда, аны дөя сыртына менгезеп бәйләгәннәрдер. Соңгы сәфәрем бу, соңгы сәфәр, диде Мөхәммәдияр. Кайсылай гына булса да, соңгы сәфәр. Исән мин Казаныма кайтып, хан чишмәсеннән бер йотым су эчә алсам, далада ятып калсам да жәл түгел. Авыру янә күккә бакты. Күк тынык зәңгәр, шиллә зиңли, яман эссе, тамак шатный. Дип көлемсерәде Сырхау. Нугай, Хаҗи Тархан, бакча сарайлардан әйләнеп, Казанына исән кайтып, хан чишмәсеннән бер йотым су эчсә, кеше үлә димени, тиле. Үлми.
Сәфәрнең башы гына бит әле. Ни булды аңа? Әллә кәрванбаш тулыгындагы су ярамадымы? Ихтимал, Ташкишу кунышында җыйган казы бозылган булгандыр. Алай дисәң, аның корсагы бер дә тәгам тәпсирләми иде. Көпчәк эзендәге җылымса, кортлы су эчкәннәре дә күп булды. Юл йөргәндә аштан үлмәс өчен хәтта үләксә җыйган чагы да булды. Ләкин аяктан һушсыз егылганы булмады. Ураза тотып, җигәрсез калган тәнгә симез каз килешмәгәндер ярый. Көн дә бик тынчу, инде бәлки картлык та түбә тактасын тукылдатадыр. Бардыр, бергә җыелгач барысы да булыр. Уразадан соң ерак сәфәргә чыкма дип әйтте дә соң хуҗабикәсе. Кая көтәргә? Вакыт куалый. Тизрәк Нугайга барып ирешергә ниятләп, ул су юлы белән дә, яр юлы белән дә түгел, борынгы Болгар-Хәрәзм юлына чыкты. Бу онытылган юл белән хәзер зур кәрваннар йөрми. Якын араларга гына вак сәүдәгәрләр, йомышчылар, үз базарларына мал куучылар гына кыймылдый. Тәвәккәлләп, ул Болгар капкасыннан ерак түгел куныш йортка китте. Кайберәүләр аны Кәрван-сарай дигән була. Казан каласының иң кечкенә куныш йорты мөгаен шулдыр. Заманында бу капкадан бөек Болгар кәрваннары сузылып кергән. Кәрванчылар кунар өчен мәһабәт кәрван-сарайлар булган. Ә хәзер бу юлдан йөрүче кәрваннар да юк дәрәҗәсендә. Булганы да кәрван дип авыз тутырып әйтерлек түгел. Кәрван-сарайлар күптән җимерелгән, исәннәре сату тиҗарәт, каплаулы базар сыйфатында яшәп ята. Шуңа күрәдер ихтимал, бистә халкы бу бишара кыяфәтле кәрван-сарайны куныш йорт дип йөртә. Мөхәммәдиярның йөге авыр түгел. Бер бәйләм кыягаз да, бер бәйләм каурый каләм. Бер шеметем кара буявы, кибеп беткән бер сырнай. Үзе алардан да җиңелрәк. Элек тә какша иде, уразадан соң тагын да ябыгып калды кебек. Куныш йортта ул үзенә кирәкле бер юлаучыны табып сәфәр чыкты. Мөсафир кыяфәтле Мөхәммәдиярны күргәч, кәрван баш әйтә куйды. Биштәреңне алырмын, үзең җәяүләрсең, диде. Ташкишүгә җиткәч, алар аерылды. Кәрван хуҗасы үз юлыннан китте. Ходаның рәхмәте киң дигәндәй, юлы уңды Мөхәммәдиярның. Аңа Шулман ягыннан җаек борылмасына кайтучы кәрван очрады. Әмма бу кәрван бик әтрәгәләм булып чыкты. Мондый биткән маллы кәрваннар шәһәри Казанны 100 чакрым әйләнеп уза торган иде. Кәрван димәсәң, хуҗасының хәтере калыр валлаһи. Яхшы маллы кәрваннан аерылып, адашып калган бер дөя, 2 ат, 1 кашыр, 7 кеше Казан ярминкәләрендә хан болындагы уеннарга, Сабан туена килгән бай кәрваннарны, яр буе юлларыннан йөрүче дөяләр, атларны, хәтта филләрне күп күргән кешене бу кәрванчык елмайта да, көрсендерә дә. «Әссәламу алейкум», диде Мөхәммәдияр. «Ва алейкум әссәлам», диде юлаучылар. «Мөхтәрәм кәрванбаш», диде Мөхәммәдияр. «Ялгыз бер мусафирны ияртсәгезче». «Урын юк, дәрвиш баба», диде кәрванбаш. «Хафаланма», диде яр Мөхәммәд. «Мин үз җаема яннан, арттан барырмын». Мөхәммәдияр шикмән кесәсеннән көмеш акча чыгарып, кәрванчыга сузды. Көмешне алып, янчыгына салгач кәрванбаш «Мәйлең», диде. Ташкишу кунышында төн узганнан соң кәрван юлга кузгалды. Авыл аша авыл, кишу аша кишу уза-уза кәрван киң далага чыкты. Мөхәммәдияр мусафир башта яннан барды, аннан дөя артына төште. Ни булгандыр, кинәт аның күз алды караңгыланды, күңеле булгана башлады. Тез буыннары тотмыйча, хәлсезләнеп егылдым дигәндә генә, ул дөя арканына тотынды. Җайдакларның берсе кәрванбаш янына килеп: «Ага, мусафирның хәле мөшкел», диде. Җегет дөягә асылынган Мөхәммәдиярга таба камчы сабы белән төртеп күрсәтмәкче иде, хәрәкәте дә, сүзе дә тотлыгып калды. Мусафир егылган. Гәүдәсе артта калган иде. Кәрванбаш таягын өскә күтәреп изәде дә «Һоу!» дип тавыш бирде. Янәсе туктыйбыз. Мусафирның хәле чыннан да мөшкел иде. Ул бихуш булып борыны белән юл туфрагына төртелгән килеш ята иде. «Шул гына җитмәгән иде», диде кәрванбаш. «Арттагы авыл артта, алдагысы бик ерак әле». Мусафирны чалкан әйләндереп изүенә 1-2 уч су сиптеләр. Сырхау күзен ачты да ыңгырашып, укшып бераз кысты. Аңа хәл кергәндәй булды.
Култыклап аягына бастырдылар, ләкин мусафир янә ишелеп егылды. Ул тагын һушын югалтты бугай. Бара-бара айнымасмы? Дөягә җайлаштырыгыз, диде кәрванбаш. Дөяне тезләндереп, аның өстендәге йөкләргә хәлсез мусафирны урнаштырдылар. Кәрванчык янә кузгалды. Дөя өстендә исән-имин бару сәламәт кешегә дә гүр газабы. Кул аягы йөрмәс булган бу мусафирга булай атынып бару әҗәлнең үзе иде шикелле. Мөхәммәдияр бераз йокымсырагандай булды да янә күзен ачты. 1000 ел баралар бугай инде. Кайчан туктарлар? Кишүгә, кыйга, чишмәгә җитмичә туктамаслар. Бу юлда кыйы да, чишмә дә, ай-һай, ерак шул. Ул арада биектә, зәңгәр касәнең иң төбендә тагын кара тап нокта барлыкка килде. Нокта түгел шул, диде Сырхау. Бөркет тә түгел ул. Кара кыш шулай биектән карый. Мәет көтә кызгын. Мин үлгәнне көтеп йөри торгандыр. Жайдак җегет атын дөя белән тигезләп Мөхәммәдиярның йөзенә бакты. Сырхауның ашык күзләрен күргәч, җегет имәнеп китте. Ул аны йокы аралаш саташа дип уйлаган иде ахрысы. Һушсыз кешенең дә саташканда күзе йомык була. Бу дәрвиш шар ашык күзләрен төпсез күккә төбәгән дә һаман сөйләнә. Әнә, әйттем ласа. Нокта зурая. Мәет кызгыны кара кыш. Дәрвиш ага, диде җегет. Кая кызгын? Сырхау ияге белән күккә ишарәләде дә, әнә, нәкъ минем турыда, диде. Җегет күккә карады. Ияреннән егылып төшәрдәй булып кайрылса да, ул күктә һич нинди кышта күрмәде. Үзе күрмәгәч, башкаларга да әйтте, алар да күктәге кара ноктаны эзләп таба алмады. Шуннан соң җегет кәрванбаш янына килеп, мусафир агай саташа, озак тормас, диде. Кәрванбаш инде байтактан шул турыда уйланып килә иде, нишләтергә бу дәрвишне? Кышлауларга әле ерак, былай булса дөягә авырга килер. Юл уртасында дөяң аяк сусса нишләрсең? Хоу! Дип кәрванбаш янә таягын күтәрде. Кәрванны туктатып, мусафирны җиргә төшерделәр. Җиргә төшергәндә Сырхау тагын кысты, тагын һуштан язды. Мусафир, дәрвиш ага, хәлең ничек? Дип селкетеп карасалар да, Сырхау җавап бирмәде. Аның ияге салынып төште, үзе ярымашык калды. Сулышы да туктаган кебек булды. Моңарчы дәшми-сөйләшми килүче бер юлаучы кәрванбаш колагына яманда бер сер әйткәндәй шомлы пышылдау илә. Мор хасталыгы бу, диде. Ул сүзен әйтеп бетермәде. Кәрванбаш шашкын рәвештә, диде дә куркып мусафирга карады. Кыса, эше китә саташа, әнә хәзер мәрткә китте, шул мәрттән уянмас та, мөгаен. Шулай дигәч, җегетләрнең берсе хаста мусафирның шикмән кесәсен, икенче бер бәндә бичараның биштәрен актара башлаган иде. Әлеге шомлы агай. Йыгар, дип кычкырды. Үләт шире. Кайнар ялкын өткәндәй мордарлар читкә атылды. Кагылмагыз, диде кәрванчы. Мусафир тәненә, киеменә орынганнар юл туфрагы белән ышкып кулларын юарга тотындылар. Үлде бугай бу, диде җегетләрнең берсе. Уянмасмы дип байтак утырдылар, ләкин мусафир селкенмәде дә, ыңгырашмады да. Кәрванбаш өчен аның үлүе хәерлерәк иде. Җегетнең үлде бугай бу сүзен ул бик теләп кабул итте. Мусафирга кыска гына ясин чыгып, биштәрен янына куеп, гәүдәсен бер кошак кипкән кылган белән каплап китеп бардылар. Әйдә! Дип кычкырды кәрванбаш. Әйдә! Кояш байыганчы кишүгә җитәргә кирәк. Кушчык.
Әштір-үштір ясин чыкканнарында, шикшән юлчының кәрванбашка әйткәннәрендә ишетеп ятты ул. Нидер әйтергә бөтен көчен, ихтыярын җигеп ымтынды, теле дә, кул-аягы да аның теләгенә битараф калды. Әйтерсең гәүдә аныкы түгел иде. Ул авырту тоймый. Күңеле булганмый, башы да рәхәтлек кичерә, эче дә буп-буш, анда да салкынча бер рәхәтлек тулган. Шушы ихтыярсыз кеше калыбының эчендә уй бар. Шул уй аяк табанына хәтле йөгереп төшә. Аякны кузгатырга тели, аяк хәрәкәтсез кала. Уй янә йөгереп менә дә кулны кыймылдатырга тырыша. Монда да эше уңмагач, уй янә сикереп, урын күчә. Тел аңкау белән теш казнасы арасында җайлашып ятканда, селкенергә теләми. Үлем шушы икән. Тән хәрәкәтсез, әмма җан яши. Тән җанга буйсынмый. Үлем шушы булса, бик зур ләззәт икән ләбаса. Әгъзаларны уятырга тырышуының файдасыз икәнен аңлагач, уй җан баш мие түренә, үз тәхетенә кереп җайлашты да, битараф бер күзәтүче сыйфатында ләззәт кичә башлады. Аның тышкы дөньяны күзәтүе бары тик колагы аша гына иде. Үлде бугай бу, диде җегетләрнең берсе. Ясин укыйлар. Ясинчының наданлыгы күренеп тора. Дала уртасында бу мәхлуклар Коръән хафизны каян тапсыннар? Коръән хафиз бар ул, шушы 7 дала уртасында да бар. Әмма оста ясинчының үзенә җиназа укып утыралар. Надан, бишара бәндә. Муллаң мөдәрисең фәкыйрь мәхлук булгандыр шул. Надан юлаучы, үзенә тәмухта 1000 ел янып та бетмәслек язык җыеп, һаман рихман дип мырлавында булды. Соңра тавышлар бетте, кәрванчылар авыр йөктән кутылып, изге эш кылдык дип китеп бардылар. Үлем шушы булса, ягъни тәнең ихтыярсыз мәйит булып та, уең фикерең, җаның шушылай күзәтче, тыңлаучы булып яши бирсә, ни бәхет. Син күзәтәсең, ишетәсең, аңлыйсың, бары тик фани дөнья эшләренә катнаша алмыйсың. Суфилар хаклы булды булай булгач. Үлем иң бөек ләззәт икән. Син гәүдәң, кулың, аякларың белән хәзер бер кемгә дә зыян зәхмәт кыла алмыйсың. Әдәм суя алмыйсың, жан кыючы син түгел, тәнеңне фахишлек нәтиҗәсенә буйый алмыйсың. Яманлык эшләү синең ихтыярда түгел. Җиһан бер кабахәттән арынды. Өстеннән тау хәтле йөк төшкән ишәктәй, җир йөзе иркенәеп калды. Кабих жан кабат бер кайчанда кеше рәнҗетә алмас. Бәндә үз ләззәте өчен башкаларны җәберли алмас. Әмма аның элек кылган яманлыклары җир өстендә калыр. Әдәмнең яхшымы яманмы икәнен тәгаенләп әйтү үзе исән-сау чакта мөмкин түгелдер ул. Гел яманлык юлында булганны ямани зат дип әйтеп була. Ләкин син үзең кем идең соң? Ямани затмы? Әллә миһербан ясеме? Яман кеше алдында яхшылык кылган кеше яман. Гел яхшы нияттә Аллаһ кулы булганнарны да яхшылык юлындагылар Аллаһ юлындагылар гына. Бу яхшы адәм дияр. Яманлык кылыр өчен генә анадан туганнар белән миһербан куллары җиһанда бик аз буладыр. Бу фани дөньяда тереклек кылучыларның күбесе урта куллар. Яман акыллылар да, яхшы атлылар да урта кулларны үз ягына кыстый. Шуннан чыга сугышлар, яу шабу, барымта вә карымта, мәкер җәтмәләре үрелә. Урта куллар күпләп кырыла. Урта кул бәндәләрне үзе исән чакта яхшы яманга бүлеп булмый. Андыйларның хәяте гел үзгәрештә. Алар яманлык кыла яки яхшы юлда булалар. Ул бәндәләр ни кылса да азакта үкенә, бәргәләнә, кылган яманлыгын акларга тырышып, яна яманлык кыла яисә үкенү, вөҗдан газабында теткәләнә. Мондый ашыргаланулар аларның җанын телгәли. Әдәм соңра рәхимсез җаллатка әверелә, суфи була. Бәс урта кулларның кылмышын уң, савап, сул гынах бизмәленә салып карау кирәктер. Мәхлук хайваннар гына хатадан хали. Без Аллаһ Тәгалә куллары, хатадан хали түгелбез. Яман теләкләрне басар өчен Аллаһ Тәгалә безгә ихтыяр биргән.
Ихтиярлар икәүдер кем. Берсе яман ихтияры, икенчесе игелек ихтияры. Икәүсе дә күңел тәхет астында тоткында ята. Бәндәнең үзеннән торадыр. Кайсы ихтиярны чыгарырга? Яманынмы, әллә миһербанлысынмы? Яманы ихтияр үз бәдәнеңнең рәхәте өчен тән дәрте, шәһвәт ләззәте өчен ләззәтият, рәхәтият баглары сәчмәгән дидер. Җиһанның кара язмышы яманы ихтияр. Җиһанның сәгадәт тәкъдире миһербаны ихтияр. Кайсы дәүләт башы, кайсы мәмләкәт падишаһы, кайсы улуг дин миһербанны күңел сәкесе астына, ләхеткә куып кертеп, яманлык теләкләрен, мин-минлекне өскә чыгарса, шул дин, шул халык җиһанның җаллады булыр. Әдәми зат хата кылыр, яхшылыкка кол булыр. Яхшылыктан янә хаталар җыяр, яман кулга әверелер. Бәндә жан тәслим кылганда язык гөнаһ бизмәне дә, савап үлчәве дә төгәл күрсәтмәс. Бәндәне кәфенләгәндә, фәрештәләр аның кылган яманлыкларын куйнына тутырырлар. Куйынга сыймаганнарын аяк араларына, авыз борын, колак тишекләренә төярләр. Кәфенгә сыймаса, табутына дыңгычларлар. Ул кылган фахишлекләрне ләхеткә, гүргә ударырлар. Хаталар, гөнаһлары менә шул гүргә сыйып бетсә, бәндәне хурларга ярамый. Чөнки ул кылган гөнаһларын, яман эшләрен үзе белән алып китәр. Азмы күпме кылган яхшылыгы өстә, җир йөзендә, кешеләр арасында калыр. Шөкер. Кылынган яманлык, ул түктергән күз яшьләре, ул агызган каннар кабергә сыймый икән, бу мәрхүм кабахәтләр кавеменнән булыр. Моңар гафу юк. Моны кичерү юк. Аның кабихлеге турында киләчәк буыннарга сөйләргә кирәк. Дөрес, мәрхүмнәр хакында яман сөйләмәскә диләр. Әмма мәрхүмнәр турында яман сөйләмәскә дип кабахәтне мактаргамы? Юк. Мең кәррә юк. Исән чакта җәзасын алса да сөйләргә кирәк. Чөнки ул кылган яманлыклар монда, якты дөньяда калды. Ул яманлык әле һаман кешеләр арасында яши. Уртак куллар кылганнарымның күбесе игелек булсын иде, дип яшәргә тиеш. Мөхәммәдиярның жаны әнә шулай суфилык фәлсәфәсенә чумып, бик рәхәт чигә иде. Хуш, дип уйлады ул. Үлем шушы булсын да ди. Кайчанда булса гәүдәмне җир куйнына тапшырырлар бит инде. Нәнкир белән мөнкир килсен, алар белән дә бер сөйләшәсе иде. Ул күзләрен ачты. Дөм караңгы иде. Салкынча дымлы һава. Ул әле генә дала уртасында юл туфрагында ята иде түгелме соң? Күзе күнеккәч, ул балчык түшәмне күрде. Түшәм шактый биек, сузсаң кулың җитмәслек. Шулай уйлавы булды, уң кулы үзеннән үзе өскә менеп тә китте. Чыннан да, кулы җир түшәмгә тимәде. Ләхетне мул алганнар, диде ул. Рәхмәт төшкере. Ул елмайды. Рәхмәт миһербанлы адәмнәргә. Гүрем тар булмаган. Бик иркен ләхет булган, шөкер. Уң кулы салкынча җир диварга тияр дип уйлаган иде, ни гаҗәп, кул йонлы нәрсәгә кирип батты. Диварда кәҗә тиресе иде. Рәхмәт төшкерләре. Нигә кирәк бу артык хөрмәт? Юл туфрагына ятып жан тарткан бер дәрвишне кем шулай җирләр икән? Бираздан ул яхшы ук күрә башлады. Ул ниндидер куышта ята икән ләбаса. Сулда тупса сыман итеп җирне казып, киртләп эшләнгән кечкенә өстәл, бизәксез ике кәсә, борыны китек чәйнек, сәке янында гына тишек, ул тәрәзә дә, ишек тә бугай. Түр диварга куш җәя, садак эленгән. Садактан сәрпи ук канатлар тырпайган. Алар белән янәшәү күн бияләйләр асылынып тора. Бу кабер дигән куыш бер-бер кыргый аучы өе кебек. Күн бияләйдәге нечкә сызгы бызгыларга баксаң, бу кыршыдыр, лашын чөеп, кош аулаучыдыр дигән уй төшә. Шул чак муен тамыры чәнчеп куйды,
Ас юешләнерлек әрнү тамырлары буйлап йөгерде. Уң кулы белән ул әрнү урынына сукты. Зиң итеп озын борын очканы ишетелде. Үзәк өзгеч әрнү, шәрки безелдәве, тәрәзә ишектән кергән яктылык юлаучының кабердә түгеллегенә, билгесез фәкыйрь бер дала аучысының куышында ята икәнлегенә дәлил иде. Тән җил кебек җиңел, кәеф яхшы, тик өзелеп ашыйсы килә. Мөхәммәдияр җиңел генә торып утырды. Өстенә япкан тире шуып төште. Кайсы михрибанлысы аңа шулай игелек кыла икән? Аның башы әйләнеп китте. Ләкин эштә дәрт көч вә максат тулы иде. Ул чәйнекне ачып карамыйча гына китек борынны авызына капты. Тыны капланганчы, каныгып эчте дә, һушы киткәндә еш авыр сулап, бераз чайкалып торды. Янә сузылып ятты. Бераз хәл кергәч, ул куыш эченә күз ташлады. Китек чәйнек янында тагын бер чүлмәк савыт бар. Мөхәммәдияр бер терсәгенә таянып савытны алды. Анда жүгәрә боткасы иде. Авыру уяна калса ашасын дип, куыршык хуҗасы ботканы чәйнек белән янәшә калдырып киткән. Ике кәсәдә боткалы савытта үзле кызыл балчыктан ясалган. Бизәксез, шактый кытыршы, ихтимал, моны эшләүче үз гомерендә бер генә чүлмәк савытта ясап карамагандыр. Су салып эчәргә ярагач, бик җиткән. Димәк, бу савытлар кешегә күрсәтергә түгел, бары тик кирәк булган өчен генә ясалган. Жүгәрә тарысын нугайлар игә. Бәс, бу куыш борынгы Болгар юлыннан шактый эшкәре Нугай юлына якын җирдәдер. Ул тагын бер шеметем булса да, ботка кабарга дип, янә савытка үрелде. Аның күзенә савыт тышындагы сызгы-бызгы, язу сымак нәрсә чалынды. Язу түгел иде ул, тамга иде. Шундый ук тамга теге ике балчык кәсәдә дә бар икән. Бу капка тамганы кайда күрдем соң мин? Дип уйлады ул, сөйләнә-сөйләнә. Капканың ике баганасы да як-якка мөгездәй кәкрәйгән. Бу затлы нәсел тамгасы, һич шик юк. Бу бер хан нәселе, хан булмаса, берәр бәк тамгасына охшаган. Күргәне бар, ләкин кайда күрде соң ул капка тамганы? Үтер һич исенә төшерә алмады. Мөхәммәдияр үзенең берничә көн һушсыз ятканын төшенде. Шуңа күрә ул өзелеп ашыйсы килсә дә, нәфесен тыеп, ботканы бер-ике капты да янә ятты. Ул уянганга байтак вакыт узды, ләкин серле хуҗа күренмәде. Мөхәммәдиярның карашы куш җәягә төште. Кулга тотып карамыйча да җәянең затлы икәнен ул шамалады. Ашаудан соң ләззәтле бер иренү кичерсә дә, ул үрелеп җәяне алды. Җәя шактый саллы иде. Саллылыгы агаштандыр дип уйлап та өлгермәде, җәянең булан мөгезеннән эшләнгәне аңлашылды. Мөгез гаҗәеп матур иде. Чәчәкләр белән бизәлгән. Чәчәкләр саф көмешне мөгезгә батырып ясалган. Ук куя торган ялгаш каралып ташка әверелгән имәннән икән. Ике мөгезне шул ялгаш агачына җиз кадаклар белән беркеткәннәр. Бу җәя шушы фәкыйрь сунарчы милкеме? Шундый затлы, дөнья бәһәсе торган сугыш коралы бу кышчыга каян килгән? Яу кырыннан тапканмы? Әллә ул угры каракмы? Әмма бу куш җәянең кайчандыр улуг бер нәсел кулында уйнаганы аерым ачык иде. Аның кулы җәянең аскы өлешендәге калку бер нәрсәне сыпырып узды. Ул җәяне әйләндерде. Бу кытыршы нәрсә алтынны сөяккә батырып эшләнгән капка тамга иде. Әстәгъфирулла, диде Мөхәммәдияр. Тагын таныш тамга. Ул аптырады, җидәде. Ярый, бу таныш тамганың кай ыруныкы икәнен хәтерләмәү табигый. Ә менә бер үк затлы капка тамганың өйрәнчек кул белән әвәләп ясалган җәбәхәйр савытларда да, Аксөяк нәсел батырының яу җәясендә дә булуы гайри табигый хәлсеман тоелды аңа. Мусафир бу керешне бармаклары белән әвәләп сыпырып алды. Ефәк белән мал эчәгесе кушып бетергән кереш иде бу. Ул аны җәягә тарттырып карады. Уң кулы белән җәяне бөгеп, сулы белән керешне җәя очындагы илмәккә җиткерергә мусафирның көче җитмәде.
Баһадир булырга кирәк бу җәяне күтәреп йөрер өчен дә, тарттырыр өчен дә, тарттыргач керешне киерер өчен дә үтә куәтле адәм булу зарур. Сырхау кунак үзенең бу эшеннән көлеп, куш җәяне үз урынына әлде. Ук тутырылган садакны алды. Андагы бизәкләрдә, ук саплары да, ук башлары да, ук каурыйлары да күпне күргән мусафирны хайран итте. Барысы да бик оста куллар эшләгән затлы нәрсәләр. Һәр укта, садакта һаман капка тамга. Серле куыш бу. Серле куырчыкның хуҗасы тагын да серлерәк. Юлда үлеп яткан бер мусафирны үз куышына алып кайткан. Ашарына эшәренә калдырып, үз атасыдай карап, бердән-бер ятагына җайлап салган. Рәхмәт төшкере. Ул шулай сөйләнә-сөйләнә әкрен генә торды. Ишеккә таба атлады. Җир ишелмәсенгә терәтеп куелган агач ишек бурысы хезмәтендә икән. Шул бурыстагы агач шөйдә үз биштәрен күреп, Мөхәммәдияр бик куанды. Шөкер, аның байлыгы исән сау икән. Җил яңгырдан саклар өчен ишек юка киез белән капланган. Мич сыман нәрсәнең булмавы бу куышның бары тик җылы җәй айларында гына яшәргә мөмкин икәнлеге турында сөйли иде. Мусафир яктыга чыкты. Дөнья тулы нур, эссе. Шулай да монда һава рәхәт. Дымлы куыштан соң җылы, саф һава сулагач, сырхау мусафир артка уып китә язды. Ул чүгәләде. Куыш тишеге янындагы ташка утырды. Таш кайнар иде. Рәхәт кайнарлык аңа хәл өстәде. Ул аркасын балчык ярга терәп, күзен йомып, ике яңагы да шатнап ябышкан йөзен җылы җил, кайнар кояш ихтиярына куйды. Якында гына бака кычкырганын ишетеп, ул күзен ачты, сагаеп билен турайтты. Куыш яныннан ук камышлык башлана. Җикәннәр шайкала, камышлар ара-тирә кыштырдап шаулаша. Әйтерсең лә камыш арасында кабаннар йөри. Шул чак су шыпырдаганы ишетелде. Шуртанмы ул? Бер-бер су җәнлегеме шулай бакаулый? Кипкән чараларны бер-беренә бәргәндәй тавышлар да ишетелеп куя. Анысы шелән ахрысы. Томшыгын шап-шоп бәргәләп, балык йота бугай. Бер-беренә ябышкан энә караклары фырлап очып узды. Кинәт кыры үрдәкләренең ярык тавышлары ишетелеп узды. Кемдер куркытты бугай. Бер оя шүрәкәй өйрелеп, камышлар арасыннан очып чыкты да һавага күтәрелде. Канат очларының сызгырганы гына ишетелеп калды. Бай күл, диде мусафир. Ау урыны. Мусафир ишектән ике адым гына читтәрәк җирне казып утыртылган өсте каплаулы шуен казанны күреп алды. Кемдер чыбык-шабыкларны, кизәкләрне бик җыйнаклап өеп куйган. Бер-бер иленнән куылган юлбасармы монда яши? Кем ул, ялгыз сунарчымы? Кош чиюче дисәң, торагы, җиһазы бик фәкыйр. Кош чиючеләрнең базары бик хәтәр, шәп була. Фәкыйр берәү дисәң, җәя белән сәрпи ук тутырылган садагы да бик зиннәтле. Шулай табышмакка җавап эзләп сөйләнә-сөйләнә куышка керде. Хәле бетә башлаганын сизде ул. Шыннан да, ул көч-хәл белән генә кереп, ятакка ауды. Бираздан янтайып, бер-ике йотым салкын чәй эчте. Ул шалкан килеш җәягә, садакка карап алды. Капка тамга, диде ул кинәт. Капка тамга, борынгы нәсел, таргыннар тамгасы лабаса. Мусафир җәһәт торып башта садактагы, аннары җәядәге, соңра савыттагы тамгаларны карап чагыштырып чыкты. Шик юк, бу таргын тамгасы. Алтын сарайның иң төп баганалары. Идегәй, аргын, дилазар, таргыннар, атаклы мирзалар, ханнар белән бер табактан тәгам җыеп, бергә кош чиеп сунар чабучы, хәтәр яуларда ханның уң вә сул кул ягыннан баручы алыплар, баһадирлар иде. Бу нәсел тукымнары хәтта ханнары да теләсә тәхеткә куеп, теләмәсә ләхеткә иңдерүчеләр, җиһанның иң мәшһүр шәхесләрен уч төбендә уйнатучылар иде. Бөек Жуши олысы чирек ястык сүрүе кебек шытырдап йыртылгач,
йон мамыклары тузгып теләсә кая сибелгәч, бу нәселләрдә аерым дәүләт төзеп, үзара талашып яши башладылар. Дилазар белән таргын юк өчен бузылышып, берсе-берсенең тукымын кыра башлады. Соңгы кырылышта таргын нәселе үлеп бетте. Дилазар таргынның бишектәге баласын да кылыч белән урталай шапкан, дип сөйләде халык. Кан кырытыш, нәсел кырышлы бу сугышта җиңеләсен белептер ахрысы, Таргын мирза Казан ханы Мөхәммәд Әмингә үтенеч юллаган иде, мәрхүм. Мөхәммәдияр ул хат хәбәрне үз кулы белән тотып, ханга үзе укыган иде. Нинди көчле нәселле Таргын мирзаның Казанга баш орырга теләве иде бу. Ни аяныч, Мөхәммәд Әмин хан үтенечкә игътибар итмәде. Юкса, Казан ханының Дилазар мирзага әйткән бер сүзе җитә иде. Казан ханыннан яклау таба алмагач, Таргын мирза Хаҗи Тархан ягынарак күченергә уйлаган иде ахрысы. Шул тарафларга таба барганда, Дилазар мирза аның җәйләвенә һөҗүм иткән, кырган, яндырган. Шулай итеп, данлы бер нәсел юкка чыкты. Сарайшык каласында Муса казый нәрсә карап ята тагын? Борын төбендә үз халкы бер-берсен кыра. Казый булсаң, бул казый, бөтен Нугай урдасын уч төбендә тот, гадел хөкем йөрт. Дилазар белән Таргынны килештереп булмас идемени? Килешергә теләмәсәләр дә, килештерү ил дәүләт башлыгы ихтыярындагы эшлә баса. Җир йөзендә гасырлар кичеп, яуларда дан алган мирза Таргын тукымы юк хәзер. Үзләре дөнья кичкән. Маллары җиңүче кулына күчкән. Әллә соң бу куыш әһеле шул Дилазар тукымыннанмы? Дигәндә генә әллә кайдан ерактан Сорнай авазы ишетелгәндәй булды. Мусафир сагайып, ишек ягына башын борды. Аның колаклары ялгышмаган икән. Сорнай тавышы чыннан да ишетелә иде. Мусафир ишек яңагына сөялеп тын калды. Чынлап кемдер Сорнай уйный иде. Табигать әлсерәткеч эсседән соң сүрәнләнеп, иркенәеп калган. Изрәгән дөнья иренеп кенә Сорнай тыңлый. Мусафир аның тавышын шундук таныды. Мөгезле Сорнайның тавышы әллә кайлардан әллә кайларга барып ирешә шул. Урманда уйнасаң, 5 чакрымга ишетелә. Су буенда кичке төнге салкында уйнасаң, Сорнайны 10 чакрымдагыларда бик яхшы тыңлый ала. Мусафир белә ул Сорнайның гадәтләрен. Әрәмә камышының буынына пәке белән тел ясап, кырып юкартасың да кызган без белән тишекләр тишәсең. Аннары олы мал мөгезенә беркетәсең. Сырлап-сырлап бизәкләр саласың, алтын көмеш җепләр белән урап чыгасың. Ярык тавышлы шушы Сорнайда тел белән аңлата алмаслык үзгә бер сагыш моң бар. Курай кавал, кубыз гөсләләр дә бик моңлы. Әмма бу уен коралларының берсе дә дәртлешкәндә кебек. Мөгез Сорнай белән кирәк икән, ауга чакырырга була, яуга чакырырга була, биргә җырларга өндәп була. Сагыш моңнан тыш Сорнайда куәт бирүче тагын бер аһәң бар. Бәлки шуның өчен Мөхәммәдияр Сорнайны аеруча якын күрәдер дә. Үзе дә оста Сорнайчы булганга гына түгел, башка берәү уйнаганда да ул шулай әсәрләнә. Моңлы көй булса, кешегә күрсәтмичә генә җылый. Шакыру көйе булса, җилкенә, җирси башлый. Ул бигрәк тә озын тын белән моңлы көй уйнап, әкрен генә җилкендергеч биюгә күчсәләр, аннан яна салмак уен булса, өнсез кала. Калбе алмашына башлый. Үзен үзе белештермичә дөньясын онытып, Сорнайның серле ихтыярына буйсынып, әрвахлар хаяты илә яши башлый кебек. Ләкин алай уйнаучы бик сирәк шул. Хәзер юктыр да бәлки. Сорнай тавышы якыная төште. Ихлас уйный иде бу адәм. Җаны белән уйный. Билгесез бер мөхиттә, сәер бер мәгарәдә, байып барган кояшның кан кебек кызыл нурларына чумган бер мизгелдә, төнне көтеп алҗыган җикәннәр янында үлем тырнагыннан кытылган мусафирга Сорнай моңа илаһи бер куәттәй тәэсир итте. Ул инде серле капка тамга, алтын сарайдан таралган куәтле ырулар турында да уйламас булды сыман. Мусафир баштан аяк моң дәрьясына кирип китте.
Сырнайчының күңеле белән мусафирның күңелләре тоташты кебек. Уенчы үз моңы эчендәдер. Ул бу дөньяны оныткандыр. Ул да Мөхәммәдияр кебек бер җанына урын таба алмыйдыр. Дөньяның гел үз дигәнчә генә бармавыннан аның бәгыре өзгәләнәдер. Аның да тормышка ашмастай хыяллары бардыр. Тормышка ашмастай булса да, һаман шул максатына җаны тәне белән омтыладыр. Ул да авыр тәкъдирле халык баласыдыр. Ихтимал шулайдыр. Шулай булмаса, ул бичара мусафирның күзеннән яшь чыгарырдай итеп уйный алыр идеме? Мөхәммәдияр шуны аңлады. Уйнаучы белән алар икесе бер язмышлы кеше. Сырнай тавышы кинәт өзелде. Күл өстеннән бер төркем кошлар очып үтте. Күлгә бакмаса да, канат кагышларыннан ул аларның кыр үрдәкләре икәнен танып калды. Кая китте соң ул Сырнайчы? Нигә уйнамый? Җен пәрише булдымы бу? Кем уйнады аның көен? Шул чак ниндидер бер хайванның пушкырган тавышы ишетелде. Ат пушкыруы түгел иде бу. Я ишәк, я кашырдыр. Пушкыру артыннан ук җөгән салдырган тавыш килде. Шап-шып суккалап кемдер: "Бар, рәхәтлән малкай", диде. Хайванның күлгә төшеп су эчә башлаганы ишетелде. Әдәми затның аяк тавышлары куышка таба якынайды. Кичке эңгер эчендә тамак кырган тавыш ишетелде. Бу куышка керер алдыннан тамак кыру иде. Аңа җавап итеп, мусафир да тамак кырды. Ишек ачылганда Шәүлә күренде. Дәрвиш агам торган икән, диде Шәүлә ясе. Аллаһы Тәгаләнең гыйнаяте илә, менә бу җайлы куышның миһербанлы сахибы ярдәме илә исән калганмын, диде мусафир. Мәрхәбә, үз куышыңа уз. Хәзер бу куыш синеке дә, ага, диде хуҗа. Үсмерлек белән егетлек арасындагы бу яшь кешене күргәч, мусафир эчтән генә үзен әрләп ташлады. Томана баш, диде ул. Бала кулы белән ясалган балчык савытларны танымагач, акыллы баш буламы? Бу як халкы мине кыршак дип йөртә. Кош тотучы булгангамы, әллә шулай куышчада яшәгәнгәме, белмим. Әмма кыршак кушаматы колакка яман түгелдер, диде хуҗа. Мөхәммәдияр атлымын, диде мусафир. Син үзең теләгәнчә әйт. Мусафир, дәрвиш дисәң дә ярый. Кыршак сәке өстәлгә бер чүлмәк, бер төргәк куйды. Дәрвиш ага, диде ул. Күз бәйләнгәнче тагам җыеп алыйк. Кыршак каяндыр кымган сыман нәрсә табып, җәһәт кенә күлдән су алып килде. Кулларын, битләрен сөннәтләп алгач, табын янына утырыштылар. Яшь хуҗа чүлмәктән касәгә сөт салды. Кәҗә сөте, диде ул. Кәҗә сөте бөтен сырхауларга дава. Аннан соң иремчектән авыз итәрсең. Сиңа дәрвиш агам бер юлы күп тагам җыярга жазык булыр. Син 3 көн, 3 төн ашамаган кеше. 3 көн, диде дәрвиш. 3 төн, диде хуҗа. Мин тапканчы күпме йоклагансыңдыр белмим. Монда кайткач 3 көн, 3 төн. Кәҗә сөте, корот белән мин синнән, дәрвиш агам, 3 көндә яугир ясыйм. Тора-бара аңлашылды ки, кыршак ерак кышлакка балык, үрдәк сатарга йөри икән. Бу сәүдәдән килгән керемгә ул җигәрә тары, он, куй ите сатып ала икән. Шулай авылдан кайтып килгәндә, ул ыңгырашкан тавыш ишетә. Бакса, кылган өеме астында кеше ята. Үзе ара-тирә ыңгыраша ди. Кашырыма атландырдым да, бер кулыңны муенымнан кочаклатып тотып кайттым. Менә шул агам, дип хикәясен тамамлады хуҗа. Күл буена төн төште. Ятарга әзерләнделәр. Кунак бердән-бер ятакка, хуҗа җир идәнгә тире яры салып йокларга булдылар. Хәерле төннәр, яхшы төшләр теләп, тын калдылар. Гаҗәеп бер җәйге төн иде бу. Шиллә эссесеннән котылган табигатьнең иркенәйгән, ләззәт кичергән мизгеле. Камышлар аягүрә ял итә. Бакалар ары шапшып, бире шапшып сикерешә. Ярдан сыер егылып төшкәндәй, зур-зур балыклар шапырдый. Ара-тирә үрдәк тавышлары ишетелә. Чикерткәләр, колак эченә кереп утыргандай, каты тавыш белән сайраша.
Кайдадыр козгынмы, карчыгамы, лачынмы шаңкылдый. Якында гына яшь хуҗаның кашыры пышкыргалый. Салмак, бай табигать үз җаена яши. 3 тәүлек һушсыз ятканнан соң бераз кәҗә сөте корыт капкалагач, мусафирның гәүдәсен рәхәт бер изрәү басты. Шулай да аның зиһене уяу иде. Ни сәбәпле бу бала чын исемен әйтмәде, дип уйлады ул. Корчак түгел аның аты, Колынтай. Таргын оғлы Колынтай мирза буласың син, бишара бала. Ятим, ялгыз сабый, куышчы, корчы. Теленә ни килсә шуны әйтте бу бала. Ярый. Кем икәнен яшерүе, бәлкем, кирәктер дә. Шулай корчак булып яшә син. Мусафирны йокы басты. Йокы дөньясы ул, бу дөнья белән теге дөнья арасындагы эңгер басмасы. Бөтен эш әнә шул арадарчы эңгер басмасында. Шул басма гаять тотрыксыз бер мизгел. Анда чын барлык матди дөньяда бар. Матдилек белән янәшә рух әрвахлар дөньясы да бар. Матдилек белән әрвахи дөнья яраклашып, үз мантыкларын уртак бер яраклашканлык хасил итә. Йокы дөньясында төш мөхите пәйда була. Төштәге матди өлеш күбрәк булса, кеше уяна, ягъни янә фани дөньяга кайта. Төштәге дөньяның күбрәк өлеше рухи мөхиттән торса, кеше мәрткә китә. Рухи мөхит тулысы белән матдилекне кысрыклап чыгарса, кеше үлә. Дөресрәге, теге дөньяга күчә. Мусафир сизелер-сизелмәс елмаеп куйды. Бу фикерне онытканчы язып куеш кирәк, дип уйлады ул. Хаҗга 2 тапкыр барып кайтканда, юлда күргән маҗаралар, дәрвишләр, суфилар һәм әллә нинди шикле дин әһелләре белән бәхәсләрдә дә әҗәл үлемнең табигатен аңлатып бирүчене аның очратканы булмады. Баксаң, бик сәдә мантык икән. Төкерекләрен шәшә-шәшә бәхәсләшүдән тәм табучы суфиларга бу менә дигән азык лабаса. Ул әкрен генә эреп, йокы дөньясына күчте. Суеш. Мусафир баба, диде аңа кемдер төрткәли. Мусафир баба, саташасың? Ул уянган иде инде. Бастырылганмын, ахрысы, диде мусафир. Таң аткан иде. Корчак ишек кизен күтәреп куйган, чәй кайнатылган, чамаякта җылытылган сөт тора. Кул аякларын сөннәтләп, табын янына утырганда да ул төшеннән аерыла алмаган иде әле. Бу төшне ул гел күрә. Сабый чактан ук күрә. Төштәге вакыйгалар шул кадәр чын, аның төш икәненә дә ышана алмыйча гаҗиз була ул. 8 яшьләр чамасында ишетте ул Булгарның харап булуы турында. Бабасы Сәйид Хөсәен сөйләде. Менә уланнар, дигән иде Хөсәен баба. Габдулла Әмир кызы шул Гайшә бәгим Аксак Тимер үлгәч, абыйлары янына Казанга кайта. Дөресрәге шул, Гайшә бәгимне алтын бәк барып ала. Казанда Галим бәк аны Мулла Хаҗи бабага багышлый. Аларның улы Хәсән бәк минем атам иде. Минем улым Мәхмүд Хаҗи. Мәхмүд Хаҗидан син Мөхәммәдияр тудың. Аннары сеңлең Сайгөле туды. Бәс, безнең тукым тармагының бер ұшы янмас кыз Гайшә бәгимнән килгән булыр. Бу шәҗәрәне ул яттан белә. Менә ни өчен соң 121 ел элек булган канлы вакыйга гелән-гелән төшкә керә. Бу бер кисәтүме, берәр хәбәрме? Ул гел генә борынгы әбисе Гайшә бәгимне яшь итеп күрә. Янган манарада күрә. Корчак мусафирның уйларын бүлдермәде. Нинди төш күргәнлеген дә сорашмады.
Тыныш кына тамак ялгагач, алар куыштан чыктылар. Алда гаҗәеп матур күл җәйрәп ята. Бака халкы уянган, чикерткәләр сайрый, бал кортлары кигәүннәрнең тавышлары гына ишетелеп кала. Шул кадәр тиз очалар, күзләре күренмиләр дә. Кыр үрдәкләрнең бер-беренә хәбәр бирүе ишетелә. Шул мәлне шаңкылдаган тавыш ишетелде. Каршыгамы, тилгәнме, шулай шаңкылдый. Якында гына камыш арасында бакылдашкан үрдәкләр шым булды. Бу минем Сынарбаем тавыш бирә, диде кызчак. Куыш түбәсендә читлек, читлектә ике лачын утыра икән. Мусафир читлеккә якын килде. Лачыннар кыргы яхрысы, бер дә өйрәтелгәнгә охшамый. Аның ни уйлаганын белгәндәй, кызчак улан сүз башлады. Сунарга өйрәтәм мин аларны, диде. Ул тиз генә куыштан тире бияләй алып чыкты. Читлекне ачып бер кошны алды. Кош тугры агачка кунды. Тугрыдан тире бияләйгә күчте. Шу, диде кызчак. Ләкин лачын аның теләген аңламады. Шу, оч Сунарбай, дип күпме генә кычкырса да, кош очып китмәде. Кызчак улан Сунарбайны янә читлеккә япты. Аның кәефе кырылды. Кызчак улан күн бияләен, тугрысын куышка кертеп чыкты. Кыш чиеп, кунакның күңелен күрә алмагач, ул ук җәясен алып карашкыга ата башлады. 5 укның икесе карашкыга тиде. Кыршакның тагын кәефе китте. Кичә 5-се дә тигән иде, диде ул сүрән генә. Миңа рөхсәт бирсәңче, диде Мусафир. Улан аңа җәя белән 5 ук бирде. Мусафир карашкыга аркасы белән борылды. Җәясенә ук салды, керешне бераз тарта төште. Син үзең теләгән чакта ат, дип кычкыр, диде Мусафир. Бираздан кызчак «Ат!» дип кычкырды. Мусафир җәянең керешен жан көченә киереп кинәт борылды да карашкыга атып җибәрде. Ук карашкының нәкъ йөрәге турысына баткан иде. Subhanallah! Дип кычкырды кызчак. Калган 4 ук та карашкының күзенә, күкрәгенә, бугазына кадалды. Уланның соклануы хәттин ашкан иде. Син күзең белән озак төзисең, диде остаз. Алай күз арый, кул калтырый башлый. Аннан соң хәтәр чакта алай төзәп торырга арада булмый. Атар нәрсәгә күз төшүгә керешне ышкындыр. Күз карашы кулны үзе турылый ул. Кызчак улан ул өйрәткәнчә ата башлады. 5 укның 3-се тиде. Җәйдән соң алар кызчак сөкәләрен карарга күлгә киттеләр. Талдан, камыштан үрелгән сөкәләрдә балык мул иде. Кызчак балыкны тызлап киптереп куя икән. Балыкның эшен бетергәч, алар янә карашкы янына килделәр. Бу юлы кызчак хәнҗәр уйнату оештырды. Бу эшне ул шактый оста башкара иде. Һәр атканы карашкыга кадала барды. Сырнайны бик матур уйнадың син, диде Мусафир. Хәнҗәр атарга кизәнгән улан кинәт туктады. Син каян беләсең минем сырнай тартканны? Диде ул. Хәнҗәр җиргә төшеп кадалды. Мусафир ашыкмыйча гына хәнҗәрне туфрактан суырып алып, балчыкны җиңе белән сыпырып төшерде. Ике яклы хәнҗәр йөзе йылкылдап кояш нурларын кайтарды. Хәнҗәрнең сап төбендә капка тамга ясалган иде. Син кичә кышлактан кайтканда өздереп сырнай уйнадың, диде Мусафир. Ул хәнҗәрне хуҗасына сабы белән сузды. Менә бу капка тамга сырнаеңда да бардыр ихтимал. Мусафир туктап сулыш алды. Кызчак улан ни әйтергә белмичә, сәерсенеп бер хәнҗәренә, бер Мусафирга караштыргалап алды. Мусафирның тел төбендә бер серле нәрсә ятадыр сыман тоелды аңа. Синең мулла кушкан атың кызчак түгел, диде Мусафир. Улан дирт итеп китте. Синең чын атың Таргын Мирза угылы Кылынтай, диде Мусафир. Кызчак улан мәче җитезлеге илә куыш түбәсенә сикерде. Читлектәге кошлар чаңкылдап канат кагып алды. Кызчак хәнҗәрен атарга әзерләп кычкырды.
Мин Кыршак, диде ул. Ятим аучы Кыршак. Син Таргын Мирза оғлы Кылынтай, дип кабатлады кунак. Капка Томга Таргын нәселенеке. Бәлки мин бу хәнҗәрне Таргыннардан урлаганмындыр, диде улан. Курс җәяне дә, Садакны да Таргыннан урладыңмы? Дип көлде мусафир. Ниһаять, сырнайың да синең көмештәндер. Ул сырнайда Капка Томгадыр. Вә дәхи бу көйне Таргын Мирза гына уйный беләдер иде. Бу көй Бөек Булгар ханы Габдулла кызы Гайша бәгим көйедер. Мусафир куыш борысында эленеп торган биштәреннән җәһәт кенә үз сырнайын алып уйный башлады. Күл бер мәлгә тынып калгандай булды. Бакалар да, үрдәкләр дә аваз чыгармый, читлектәге каршыгалар да шумланып калды. Утлап йөрүче ялгыз кашыр да күшәвеннән туктады. Табигатькә сырнай тавышы хуҗа булып алды. Мусафир фани дөньядан ваз кичкән кешедәй онытылып уйнады. Ул үз уеннан үзе әсәрләнгәнгәме, әллә үзе баштук әсәрле булгангамы, уены шулай тәэсирлеме? Гаҗәеп бер моң бар иде бу уенда. Кыршак улан хәнҗәрен кынысына батырып, төш күргәндәй әсәрләнеп тыңлады. Көй туктагач та ул селкенмәде. Мусафир да урынында кала бирде. Бу көйне атаң Таргын Мирза миннән үрәнде, диде мусафир. Кыршак сикереп торды. Син Дилазардан, син Исмагыйль Мирза җибәргән шымчы? Диде ул. Яки син Мәхмүд Хаҗи угылы шагыйрь Мөхәммәдияр агам? Кашыш уйнарга вакыттар улан, диде мусафир. Мин бәхетле хәзер. Юкса Мурдар Дилазар Таргын нәселен кырыткан диделәр. Мин качтым ага, диде улан. Алар икесе дә куыш түбәсенә утырдылар. Атам барыбызны да җәйләүгә, сунарга алып китте. Анда безнең агач өйләребез дә, тирмә йортларыбыз да бар иде. Яхшы аудан соң зур бәйрәм булды. Шул төнне Дилазарныкылар безне килеп басты. Бөтен өйләргә бер юлы ут салдылар. Атамның атаклы томак бие Шалдаш белән без кара тирмәдә идек. Кара тирмә авылдан читтә, су буенда иде. Шалдаш би төннәр буе миңа кош җиючеләр тугрысында хикәяләр сөйли иде. Авылда янгын чыгып, атамның, анамның, бөтен нәселебезнең кырылганын, үлем җәрәхәтле шапкын сөйләде. Шалдаш би мине алып, илебездән еракка, менә бу якларга качты. Бөтен алган әйберебез шапкын биргән атамның куш җәясе, Садак та шушы хәнҗәрем булды. Җизнәм Каран Мирзаның бүләге. Бу утыру бик озакка сузылды. Кыршак үз хәлләрен сөйләде. Атамның җәясен тарттыра алу белән кыш өйрәтеп мал туплап бер яхшы ат алгач та мин Дилазар Мирзага карымта шабам. Алай икән, дип уйлады мусафир. Өйрәтелгән яхшы лашын 10 ат бәясенә тора, шик юк. Әмма бу ике каршыга бер кайчанда сунарчы була алмас. Юкка еллар уздыруга охшаш бер нәрсә. Җәяне тарттырырсың, аңа күп калмаган. Җәядән төз атарга да тиз өйрәнерсең, әмма бишара ялгыз башың ат юнәтә алырсыңмы? Әллә аңынчы Дилазар шымчылары изеңә төшәрләрме? Карымта шабу минем бердән бер максатым агам, диде улан. Кылынтай, диде мусафир. Синең яшь зиһенеңне үч алу, карымта кайгысы каплаган. Син ялгыз. Дилазарда 30 000 кылыч, аның янында Исмагыйль Мирза тора. Алар синең исәнлегеңне белсәләр, һич шиксез эзләп табачаклар. Табачаклар да үтерәчәкләр. Кире кайт бу уеңнан. Иң куанычлысы Таргын нәселе. Син исән. Бетә язган нәсел синнән үршергә тиеш. Җиһанны суеш басты, дип уйлады Мөхәммәдияр. Нәсел кырытыш төп максатка әйләнде. Дин белән дин, динсезлек белән динсезлек сугыша. Динле белән динсезләр сугышын аңлап та була. Бер дин икенчесен кыра.
Христианнар тәре хошяулары шаба. Бу нинди мәсләк? Кая бара дөнья? Дин кылыш белән түгел, матур үрнәк аша таратылырга, ихтыярый кабул кылынырга тиешле баса. Хуш, дин белән дин суйышларында азмы күпме аңлап буладыр. Янәсе, безнең дин генә һәйбәт, башка диннәр хак дин түгел. Безнең Аллабыз гына хак Тәгалә, башка Алла юк. Мәҗүсиләр, буддачылар бөтенесе гуяр кафирләр. Христианнар өчен мөселманнар пычрак, алласыз, надан, кыргый халык янәсе. Һәр дин кытырып үз халкын башка диндәгеләрне бугазларга өндәгәндә, сәгадәткә бару коры бер хыял, эшкә ашмас буш уй гына булып калачак. Менә ни сәбәпле бер дин эчендәгеләр токым кыру белән мәшгуль. Шуны аңлый алмый Мөхәммәдияр. Бөек Булгарны, Сарай Бәркәне, Җидесу арасындагы шундый калаларны җимерүче, мөселман халкын кылычтан уздыручы бәндә үзе мөселман, Аксак Тимер. Бер баксаң, шушы Аксак Тимер мәһабәт мәчетләр, мәдрәсәләр бина кылдырган, икенче баксаң, хәйран каласың. Исламның күпме изгеләрен, әүлияларын, галимнәрен, сәйид муллаларын һәлак иттергән. Кайдасың монда мантыйк? Мәгънә кайда? Жуши улысы үзара суйыштан һәлак булды. Битте, көлгә тузанга үрелеп һавага очты. Алтын тәхетле Жуши урдасы ул алтын көзге. Шул алтын көзге өчен талашты күпме хан. Талаша суйыша торгач, алтын көзге ватылды. Бер китеге аның Кырым булыр имди, икенче китеге аның Нугай булыр имди, өченче китеге аның Казан булыр имди, дүртенче китеге аның Сибир булыр имди. Бер халык, бер дин, бер кан, бер тукым булган. 7 иклимнең 5-сен дер селкеткән ил ватык көзгегә карап гомер итә. Йорт эчендә татулык булмаса, яхшы күршеләр дә ул йортка басып керә. Әгәр дә ки күршеләрең яман булса. Бу бишара дуадак ятим җир идәнгә ятып гомер кичерүгә душар. Сабый килеш ау кырып, ашлы-туклы яшәүгә тарыган кыршак кушаматлы аучы, Нугай урдасының төп баганасының берсе булган Таргын тукымы. Кайчандыр Сарай Бәркә шәһәренең капкасы аның исеме белән аталган Таргын нәселе хәзер ни хәлдә? Затлы нәселләр корый, яман куллар түрәлеккә үрмәли. Затлы сөякләргә мәмләкәттә урын тарая. Бу ни хәл соң? Ахыр замангамы юл тота дөнья? Дилазар белән Таргын нәселенең ни өчен жан кыюга, тукым кырытышка барып җиткәннәре бөтен Идел буена мәгълүмдер. Җәйләүләре янәшә булганлыктан көтүләре кушылган. Малларны аралаганда Таргын көтүендә 2-3 баш куй, бер кәҗә артык булып чыга. Дилазар гауга куптара. Имеш, Таргын аның җәйләүенә барымта шапкан, ягъни малын куып алып киткән. Таргын куйларының кәҗәнең тамгасын карап әйтә. Куйларда тамга юк, бәс куйлар безнеке. Кәҗә җилкәсендә Дилазар тамгасы, кайтарыгыз. 10 баш куй өстәп кайтарыгыз, ди. Юк, ди Дилазар мирза. Син мине мыскыл итмә. Миңа үз куйларым кирәк. Миңа синнән садака кирәк имәс, ди. Шуннан китә дошманлык. Дилазар мирза 10 куй, бер кәҗә китерүчене, ягъни Таргын илчесен бик каты кыйнатып җибәрә. Илче юлда жан бирә. Шулай итеп, 2 дус тукым мәңгегә дошманлаша. Дилазар үз малымны кайтарам дип Таргын җәйләүенә барымта шаба. Жылкы, куй, дөя көтүен куып алып китә. Барымта кайтару өчен Таргын аңа яу шаба. Арада шын сугыр чыга. 2 як бихисап күп кырыла. Исең китәр, акылыңны җыя алмассың, диде мусафир. Шул җәяне Василий гаскәре килеп, Казанның иң затлы бәкләрен, мирзаларын, шәйхзадәләрен кылыч белән турап, Казан казнасын төбенә хәтле талап китте. Ярдәмгә ни Кырым, ни Сибир, ни Нугай, ни Хаҗи Тархан килмәде. Килү дисеңа, әнә Кырым белән Хаҗи Тархан үзара сугышып ята. Нугай үзара кырыша. Казан кайгысы манда. Касыймлылар килде Казанга, килде.
әмма ярдәмгә түгел, Казанга капкын корырга, таларга килде. Галәмендә, җиһанында, 7 иклимнең берсендә дә юк мондый таркаулык, мондый жасуслык. Кыршак улан остазыннан хуплау көтә иде. Янәсе, менә ул, атаклы таргыннарның бердән-бер бөртеге, үч алучысы. Ул яшьтән үк Дилазарга карымта чабарга әзерләнә ич. Барымтага барымта, барымтага карымта, карымтага карымта. Нәтиҗәсе кырылып бетеш, диде Мусафир. Хак сүзләр. Барымтага барып, күрше малын куып киткән чакта мал караучылар каршы торса, һич уйламастан барымтачылар көтүче чабаннарны үтерергә мәҗбүр булалар. Куа чыгучылар арттан җитсә, урыш була. Ике яктан да кан кыйыла. Шулай итеп, барымтадан кан ага, кан үчен кайтару өчен кимсетелгән як карымтага чыга. Ул да булмый, икенче як янә карымта кайтара. Ике ру мәңгегә дошман булып, бер-берсен кырып бетергәнче карымта чабачак. Кыршак улан шул карымтадан корыган нәселнең соңгы бөртеге. Һәм ул карымта йоласын дәвам итүче. Мусафир Кылынтайга бакты. Үсмер җегет горур, тәвәккәл иде, мәһабәт кыяфәтле иде. Нәсел бар, дип уйлады Мусафир. Аллага шөкер. Таза канлы тукым, куәтле кан. Әмма Кыршак улан ялгызы. Өйләнеп үрши башласа да, әле тукымның язмышы кыл өстендә булачак. Тиле канлы Кыршак өйләнгән шук, хәлак булса, төкәнде тукым. Вәссәлам. Хәзер үк Кыршакка бу турыда әйтсәң, аңламаячак. Тәртәгә тибәшәк. Мусафир сабырлыкны сайлады. Сәфәрне дәвам итәргә сәламәтлеге булса да, ул юлга җыенмады. Кыршак улан аның төп максаты өчен кирәк кеше булып чыкты. Шул атна арасында Мусафир Кылынтай улан янында тагын бер атнага калырга булды. Шул атна арасында Мусафир Мөхәммәдияр сабыйлыгы чыгып бетмәгән Кылынтайга дөньяның кая таба барганын төшендерергә тырышты. Кылынтай үзенең тырымтайларын үрдәк каз бәрергә өйрәтеп карады. Ләкин аның бу эшеннән һич ни чыкмаслыгы көн кебек ачык иде. Кошлар ашаудан калды. Иртән торып, күл буенда тәһарәт алырга дип ишектән чыкканда, Мөхәммәдияр сулкылдаган тавыш ишетеп туктап калды. Куыш түбәсендәге читлек янында Кылынтай тырымтай үләксәсен тотып тора иде. Мусафир тамак кырды. Кыршак читенсенеп аркасы белән борылды. Аның кайгысы алагаем олы иде. Җылаганын күрсәтмәскә тырышса да, җилкәсенең куырылып калтырануын ихтыяры тыя алмады. Фәкыйрь куыш, карт кашыр, үлгән карчыга, 14-15 яшьлек бичара Кылынтайның ятимлеген тагын да арттыра кебек. Мусафирның бәгырен сагыш чимете бузды. Сүз кирәк түгел. Мусафир тирән көрсенеп, Аллаһы Тәгалә гыйнияте илә дип кенә әйтте дә, дуганың калган өлешен авыз эченнән тәмамлады. Икесен дә бала чактан алып үстердем, диде Кыршак. Куштан ерак түгел чыкыр казып, карчыга мәетен җиргә тапшырдылар. Тагын бер көннән соң икенче тырымтайда җан тәслим кылды. Кылынтай кышлардан бушаган читлекне агачка асып куйды. Күрәсең, ул бу эштән ваз кичмәскә, янә карчыга тотып өйрәтергә уйлый иде. Шуннан да Кылынтай ауга җыена башлады. Мусафир тандырдагы кайнар көлне актарып, утлы күмер эзли иде. Тандыр өстендә гел бер урында җилпенеп, тышкан ябалагы эленеп тора. Әрләнме, йомранмы сагалый күрәсең? Нидер булды. Кылынтай атылып куышка керде. Тиз генә кире чыкты. Аның кулында җиңел җәя, җәясендә карга каурыйлы сәрпи уг иде. Аның карашы күлгә төбәлгән. Мусафир яшендәй тизлек белән җәяне өскә күтәрде. Сәрпи уг һавага атылды. Буаз җуфар күлгә шумды. Шишкан ябалагы куыш өстендәге мәйданчыкка атылып төште. Сәрпи уг ябалакның бүксәсенә тигән иде. Үтәли чыгып, каурыйга терәлеп туктаган иде. «Бу ни кыланмышың?» дип кычкырды Кылынтай.
Bir jifарға 6 юмарлам құрыт алып була. Йырақ базарға барсаң, тұяқ саплы хәнҗәргә тиенәсең. Бишара ябалак, диде мусафир. Тамак дигәнең тәмуққа кертә шул ул. Кылынтай канәгатьсезлеген яшерә алмады. Тагын авызын ачса, аннан һичшиксез тәмсез сүз атылып чыгачак икәнен мусафир да, үсмер үзе дә сизә иде. Ямсызланмас өчен Кылынтай кинәт зырт итеп борылды да, йөгереп куышка кирип китте. Бу кечкенә хуҗаның олы кунагына үпкәләве иде. Мусафир куышка узмады. Казанга су салды, тандыр астына ут кабызды. Кадалган угын алып, ябалакны каршыгалар белән янәшә күмеп куйды. Аш өлгерде. Ләкин мусафир ялгызы гына табын янына утырмады. Кылынтай куыштан чыгып әле күптән түгел генә Жуфар күлгә шумган урынга таба китте. Жуфар изе яр кымында сузылып ята. Кылынтай изгә басмыйча атлап чыкты. Алга таба ул максатсыз гына атлый бирде. Аша бешеп туйгач, аяк үрә уйып торучы кашырның аркасына шап-шоп суккалап алды. Мусафир аның әйләнеп килүен сабыр гына көтте. Кылынтай кайтыр юлга борылды. Ул ике кулын артка куеп, салмак кына атлый иде. Бер баксаң, сабый, икенче баксаң, улы ират, дип сөйләнеп алды мусафир. Ябалакны үтергән сәрпи укны алып, Кылынтай тандыр янына мусафирның каршысына утырды. Кылынтай укны куыш авызына таба атты. Ук бурыска барып кадалды. Атылачак әйберне үзе эзләп йөри торган аткый ук бу, диде Кылынтай. Мусафир балчык кәсәләргә шәй агызды. Атаң яткәреме? Диде мусафир. Агам Тәүгилде кулы, диде үсмер. Дәшми генә шәй эчтеләр. Икесенең дә уенда кашып кутылган Жуфар белән ялгыш кына һәлак булган ябалак иде. Әйтче, аксакал, диде Кылынтай мусафирга карамый гына. Син Жуфарны кызганып, аңа жан калдырдың. Шул ук мәлне икенче бер жанны кыярга сәбәпче булдың. Мусафирның иңсәсеннән авыр йөк төшкәндәй булды. Сөйләшергә җай чыкты. Үпкә нәфрәт шәшелеп юкка чыгачак иде. Бу бер сөенеш булса, мусафирны нык куандырганы Кылынтайның хаяттагы имәнгеч күренешләр турында атаклы суфиларча уйлануы иде. Чыннан да, Жуфарның жаны кыл өстендә булып, ул үлемгә хөкем ителгән иде. Һавадагы шишкан ябалагы иреклеләрдән дә ирекле иде. Бер мизгел язмышларны кинәт үзгәртте дә куйды. Мөхтәрәм пир, диде Кылынтай. Синең миһербанлы теләгең икенче бер жанны кыйды. Мусафир олы бер бәхәс мөзакәрәгә әзерләнде. Син Жуфарны үтерергә теләдең. Жуфар. Ана Жуфар. Бу аз иде. Кара син аның эзенә. Ул көчкә сөйрәлеп барган. Бер ук белән син 5 Жуфарны юк итә идең. Жуфарның 3-4 баласы була. Йомырка өстендә утырган үрдәккә төлке кагылмый. Хәтта ул аны башка мәгънәсез дошманнардан, ау этләреннән, каршыгадан саклый. Син бит әдәм баласы. Жанвар төлкедән дә яман булмаска идең. Ябалак мәрхүмнең үлеме ялгышлыктан булды. Син тарткан укны мин искәрмәстән ябалакка юнәлттем. Виждан газабына монда урын юк. Бәлки, ябалак буаз Жуфарны тотып бутарлаган булыр иде. Бай күлдәге Жуфарларны сакларга, үрчетергә кирәк. Бай күл бер кемнеке дә түгел ага, диде Кылынтай. Кешенеке булса гына сакларга дигәнмени? Кешенеке булмаса таларгамы? Табигать бөтенебезнеке дә ул, диде мусафир. Димәк ки, бер жан кытылсын өчен икенче жанны кыярга кирәк, диде Кылынтай. Бу сорауда түгел, җавап эзләүдә түгел иде. Бу сүзләрне ул инанып, шулай кылу лазым дип ышанудан әйтте. Җиһандагы көрәш бары мин үтермәсәм, мине үтерәчәкләр дигән эздән бара. Бу мәһабәт егет гомере буена эчендә кара үч йөртәчәк, дип уйлады мусафир. Жуфардан юл алган сүзне мусафир әкрен-әкрен үз мәсләгенә якынайта барды.
Сүз тынгаш, yana bir qat шәй яңарткач, мусафир үз алдына гына моңлангандай, тулгап бәет әйтә башлады. Тандыр янындагы ялгыз агачта буш читлек эленеп тора. Мусафир урыннан кубып, ялгыз агачка ушы белән суккалап, сыпыргалап әйтте. Нинди юан булса да, яңгыз агач өй булмас. Нинди ятыш булса да, яңгыз жигит бий булмас. Хан булыйм димәше, дан булыйм димәше, ялгыз башың халыксыз, сан булыйм димәше. Эй кылынтай, кылынтай, ниләр бардыр уеңдай. Кылынтай сикереп торды да агач янына килеп басты. Алдан әзерләп куйгандай, тулгап җавап әйтте ки: Буранлы көн туганмын, борыш бирсәң җыламам, борыштан яман ашымам, шикәр түксәң төшемәм, булаттан мин катымын, сөткә салсаң агармам. Арыслан булып туганмын, төрткәнеңә егылмам, йөрге аттан ярышмын, буганак салсаң туктамам, шуер ташдин катымын, каршыгадай ышкырмын. Кылынтай озак тулгады. Мусафир бу кара каршы тулгап бәет әйтүне көтмәгән иде. Ул, Субханалласын яшерә алмыйча, Кылынтайны кышып алды. Дастаннар дастаны бу җәүһәрне син телдән туры тулгыйсың, диде Мусафир. Атам йортында дәфтәре бар иде. Хәзер янып көлгә ашкандыр инде. Менә иң җайлы форсат дип уйлады Мусафир, һәм кычкырып Кылынтайга әйтте. Идегәй бабамыз гыйбрәте, безнең гыйбрәт, балам. Җирең киткән, җиреңнән тайган син калган. Ил китте, ятим йорт калды, тел китте, идегәйнең аты калды, баш киткәндә ни калыр? Тамырда типкән кан калыр. Тамырдан буын шабылса, ул чагында ни калыр? Кылынтай бер сүз әйтмәенчә далага кашыры утлап йөргән якка китте. Мусафир аңа иярмәде. Мусафир аткан фикер угы Кылынтайның бәгыренә туры тигән иде. Кылынтай Мусафирның тел төбен аңлады. Атаклы Мөхәммәдияр, Казан тикле Казан ханнарын әсәрләре белән хисләндергән Мөхәммәдияр ни өчен дуадак бер үсмер белән шулай музакара кыла? Аның максаты ни? Бәлки ул да Дилазар шымчысыдыр. Булмас. Казанның улы бәге, Хаҗи Мәхмүд угылы шагыйрь, Нугайның дуамал бер мирзасына баш имәс. Димәк ки, Мөхәммәдиярның мәсләге башка. Кылынтай даладан бик соң әйләнеп кайтты. Мусафир йокыда иде инде. Иртәнчәк Мусафирны Кылынтай уятты. Кыздырган балык, балчыкка әүвәләп пешерелгән 2 шүрәкәй белән жүгәрә буламыгы табында. Ашап, татлы яфрак салып төнәтелгән шәй ичеп дуга кылгач, Кылынтай әйтте. Төнен мин жүләрләнә яздым, диде. Мин сине аңладым, мөхтәрәм пир. Идегәйнең башын кискән барын булды. Башын китергән Ширин булды. Шулар арасында Казан, Хаҗи Тархан башлы ил булды. Алтын Урда таралды. Син, мөхтәрәм пир, ханлыкларны янә бергә тупламак буламсың. Син мине Барын, Ширин, Дилазарга яу шабарга өндисең. Юк, улан, диде Мусафир. Син мине яртылаш кына аңлагансың. Дөрес, Барын, Ширин булган җирдә татулык юк. Ширин, Барын тукымы бар җирдә. Тәхет яны шырым-борым килә, диде җегет. Җегет сизә, дип уйлады Мусафир. Идегәй башын чабугына җитмәгән. Хәзер Ширин нәселе Казанны булгата, Касыймны кытырта, Кырымны уч төбендә тота. Нугайны да таркатачаклар. Бәс, диде ул. Йорт эчендәге низахларны бетереп, туганны туган кисүдән туктатып, ил белән ил дуслашып яшәеш кирәк. Иң беренче нәүбәттә Казанны ныгытырга, күршеләр белән туганлашырга, туганлашмасак та дустана сәясәт корырга вакыт. Ташла карымта турындагы үчлекле уеңны. Син мирза баласы. Син үзеңне углан булырга әзерлә. Таш белән атканга аш беләнме пир?
Диде Кылынтай. Үш, отам қаны, анам қаны, абыйларым, энеләрем, сабый кызлар, бүтін рух қанын кім кайтарыр? Хәзер шундый заман. Ташка аш белән кайтарыр чак. Оныт карымтаңны. Һич югында еракка яшер. Ул көнне учак янында да, куышта да, йокларга яткачта сүз күп булды. Алтын тәхетле Бәркә сарай дип аталган бөек бер дәүләт юк иде. Ил күләмендә дәүләт дәрәҗәсендә фикер сөрүче ханнар, бәкләр, мирзалар булмаганга юк ул алтын тәхет. Туганга туган яу шапканга юк ул алтын сарай. Вак нәрсә өчен олы гауга, бөек суеш, нәсел кырытыш булган өчен юк алтын сарай. Төкле аяклы бер лашын өчен кырылыш какшата алтын тәхетле алтын сарайны. Туктамыш хан Идегәй нәселен кыра. Идегәй Туктамышның тукымын кыра. Аксак Тимер барысын да кыра. Таргын тукымын Дилазар 2-3 баш куй өчен бер кәҗә тәкәсе өчен кырып бетерә. Вак мәнфәгать өчен илне, йортны сатучы мирзалар күбәйгән саен, мөселман урдалары берсен-берсе аша бетерә бара. Алтын сарай бетте, бөек Болгар бетте. Хәзер Казан иң олы ил. Казан да тегеләр тәкъдиренә душармы? Булай барса, һич шиксез шулай булачак. Һәр йортның үз эчендәге әлсерәткеч суешлар, һәр урданың ян-як урдалар белән үзара кырышуы дошманнар өчен сөйләп бетергесез файдалы булды. Арыслан белән юлбарыс талашканда шакал бүре тук булыр. Казанны да шымчылар басты. Кырымны да шымчылар басты. Нугай иле дә үзенә үзе хуҗа түгел хәзер. Әҗем хан. Мөхәммәдияр ни гомерләр әнә шул турыда. Берләшү, үзара тыныч яшәү хакында һәр хан колагына тухый килде. Тухый килде. Файдасы гына булмады. Ханнар күбрәк Ширин бәкне тыңлый. Мөхәммәд Әмин хан да шулай булды. Әле Ширин ягын тыңлар, әле Мәскәү ягына күчеп, әле үз дигәнчә эшләп, кайнар табага баскандай кыланды. Шуңа күрә Мөхәммәдияр аңа Әҗем хан кушаматы такты. Ике яклы пәке, фарсы хәнҗәрдә ике яклап та эш йөрткәне өчен алды Мөхәммәд Әмин хан бу исемне. Мөхәммәдиярның җиңел теленнән бу Әҗем аты ханга ябышты да калды. Шуннан соң күз артында ханны Мөхәммәд Әмин дип түгел, гел Әҗем хан дип атап йөртә башладылар. Дөрес, Әҗем хан соңра Мәскәү химаясеннән аерылып, үз башы яши башлады башлавын. Ләкин соң иде шул. Казан тәхете әтрафында шымчылар, жасуслар, вак-төяккә сатылганнар үрчеп, идарә эшләренә Мәскәү кенәзе ныклап тыкшына башлады. Әҗем хан моны сизенеп кенә калмыйча, төбеннән аңлады. Бөтенләй үк соң түгел иде әле. Соң түгел иде. Алдан хәстәрен күреп, илне сакларга үз халкыңны гына түгел, Нугай, Кырым, Хаҗи Тарханнарны да кузгатсаң, Казан үзенең мөстәкыйльлеген озак саклауы ихтимал иде. Олы калаларга яу шабу түгел, үз җирен саклар өчен дә Казанның куәте җитмәслеген Әҗем ханга Мөхәммәдияр үзе дә, башкалар аркылы да җиткерә торды. Әлеге дә баягы ваклык, үпкә саклау аркасында Әҗем хан аның сүзенә кулак салмады. Хәтта аңа үшиткәндәй, Мөхәммәдияр киңәше икәнен белгәч, киресен эшли башлады. Ахмаклык түгелмени инде бу? Башларына берәр бәлә төшә калса, җир тетрәсә яки урман мазар янса, су басса, йырткыч җанварлар бичара җәнлекләргә кагылмыйлар. Әдәм балалары исә илгә олуг афәт килгәндә дә иске ашуларны, вак үчләрне кайтарырга тырышалар. Мөхәммәд Әмин хан Мөхәммәдиярның үзенә Әҗем дигән кушамат такканын кичерә алмады. Идел Урал, Нугай Кырым, Хаҗи Тархан Каф тауларына шөһрәте таралган шагыйрь Мөхәммәдиярны
Әҗем хан сарайдан сөрде. Хәтта Кырайыш бистәсендә яшәргә дә рөхсәт бирмәде. Хәерче бер йолкышны кугандай, Мөхәммәдъярны хәләле белән бергә урам буйлап, һай-һулап кудылар. Әҗем хан бу кыланышына соңра бик үкенде үкенүен. Үкенеч белән генә жан җәрәхәтен дәвалап буламыни? Хан Мәскәүнең Казанга тәмгы сузганын аңлап, илне саклау хәстәренә кереште. Кичүләргә ныклы каравыл куйды, ядрә, кылыч койдыру эшләрен тәртипкә салды. Камалыш була калса дип, яшәрен амбарларга коры ашлык салу хәселен күрде. Үз илен бәйсезлектә күрәсе килгән һәр падишах бу эшне күптән төптән башкарырга бурычлы да бит. Казан ханнарына андый тәдбир бирелмәгән ахрысы. Әҗем ханның моңарчы шундый гайрәт белән дәүләт, казна һәм каланы саклау өчен мәшәкатьләнгәне юк иде. Субханалла, күз тимәсен. Ниһаять, ике якка да ярарга тырышып арыганнан соң, тирән йокыга талган Мөхәммәд Әмин уянды дип торганда, 48 яшендә кинәт хаста булып түшәккә ауды. Хан сарайда шыш-пыш китте, кемнәрдер ханның терелүен тели, кемнәрдер авырып китүенә куанышын яшерә алмыйча сөенә иде. Гөрләп башланган эш кинәт сүлпәнләнде. Әҗем ханны терелтү хәстәренә соң гына керештеләр. Им-том, изге сулар да ярдәм итмәде. Күрәзәчеләр дә килеп карады, файдасы тимәде. Өмет юк дип кул гына селтәделәр. Ни мөгъҗиза булгандыр, иртә таңнарын берсендә Кара бистәдә хан йомышчылары пәйда булып, Мөхәммәдъярны эзләп таптылар да, укалы җөббә кигезеп, дирбиясе алтын көмешле, тирлеге асыл җирге ат менгезеп, хан сарайга алып киттеләр. Хәерлегә генә булсын, дип калды хәләле. Башымны балта астына салдырырмы, әллә теләге бәхиллек алумы, дип уйлады Мөхәммәдъяр. Остаз, диде нөкәрләрнең берсе. Бу җегетне Мөхәммәдъяр яхшы белә. Ул риясыз ата баласы иде. Хафаланма, ханыбызның сиңа үче юктыр, теләге хушлыкта. Чыннан да Мөхәммәд Әмин хан шагыйрьне елмаеп каршылады. Якын кил, диде хан. Үзе китәргә ишарәләп ятак янындагы ишек тәрәзә катындагы сарай агаларына дәште. Чыгып торыгыз. Мулланби, син кара, безне тыңлап торучы булмасын. Мулланби эшкәридәгеләрне әйдәкләп алып чыгып китте. Мөхәммәдъяр сыркау ханны җентекләп карады. Ике аяк, ике кул йөрмәс булган, фалич авыру икәне күренеп тора, күтәремгә калган әзмәүрдәй ир өчен әҗәл белән бер. Мөхәммәдъяр эчке бер сиземләү белән тойды ки, бу ястык юрган Мөхәммәд Әминнең үлем ятагы иде. Хан аяклана алмаячак, куллары да курый башлаган. Кемдер хан ризыгына берничә тапкыр аз-азлап зәһәр салган булырга охшый. Әкрен үтерә торган агу булуы ихтимал. Луқман хаким үзе килсә дә ханны терелтә алмас, дип уйлады Мөхәммәдъяр. Шулай да ханның күңел өчен генә булса да, ул ныжгыя агу кайтаргыч ясап эшертте. Аны намаздан намазга яртышар чокыр эчәргә кушты. Шул ныжгыяны эчкәч, ханның кәефе күтәрелгәндәй булды. Мөхәммәдъярны ничә ел зинданда шереткән, 10 ел эт типкесенә куган гайрәтле хан, өмет тулы күзләрен элеккеге дошманына төбәгән. Аның карашы ярдәм сорады. Мөхәммәдъярның кичерүен үтенде. Мөхәммәдъярга имәнгеч булып китте. Ул сүгелергә күнеккән ләбаса. Нахак яла күтәрергә өйрәнгән. Ханның бу йомшаклыгы аңа ошамады. Үткән эшкә салават, нигә хәзер бу үкенүләр? Ханның гөнаһларын ярлыкарга ул Алла түгелле. Аллаһ хәерле кылсын, гына диде ул. Дөресен әйт, остаз, диде хан. Бу әҗәлме? Хәйләләмичә, туры карап әйт. Мөхәммәдъяр җавапсыз калды. Син башың чабыласын белсәң дә турысын әйттең. Хәзер дә ялганламассың дип уйлыйм. Әйт. Мөхәммәдъяр каушап төште. Менә мәсьәлә. Дөресен әйтсә, хан үзлегер. Ялганласа ни булыр? Дәшмисең, диде хан. Димәк, бу әҗәл хәбәре. Димәк,
Казанга яңа хан кирәк булачак. Кем булыр ул? Габделлатиф дип әйткәнен сизми дә калды Мөхәммәдияр. Мөхәммәд Әмин елмайды. Хәле булмаса да көлеп куйды. Көлүеннән кинәт туктады да җитди итеп әйтте. Тәшәккүр, остаз. Син үз мәсләгеңдә калгансың. Син турысын әйттең. Димәк ки, минем көннәр санаулы икән. Мөхәммәдияр хатасын төзәтмәк булып уңайсыз елмайды, елмаюы табигый булмады, сүзе дә ышандырырлык түгел иде. Мин алай әйтмәдем гүя, дип башлаган иде, хан аның сүзен кисте. Сиңа аклану килешми, остаз, диде хан. Хан кардәшем Габделлатифны искә төшерүеңә мәмнүнмен. Син дөрес уйлыйсың. Улуг Мөхәммәд хан токымыннан ул гына исән сау яшәп ята. Нә кылайым? Аллаһ Тәгалә миңа угыл бирмәде. Тәхеттә улуг Мөхәммәд нәселе утырсын. Шул көнне үк Казан тәхетенә хан итеп Габделлатифны тәгаенләвен сорап, Мәскәүгә Василий кенәзгә илчеләр озатылды. Синең миңа нинди гызырың бар, остаз? Диде хан аерылышыр алдыннан. Сора, ни сорасаң багышлармын. Үтенечем шулдыр, хан солтан, диде Мөхәммәдияр. Ашшыңны алыштыр, еракка азат. Бер нинди дә дару эчмә, мин ясаган ширбәтне генә эч. Тәгам китерүчеләргә иң беренче нәүбәттә үзләренә ашатып, эшертеп бак. Остаз, диде хан, син ханны агулаганнар дип уйлыйсыңмы? Ихтималиятның гөмбәзе киң, хан солтан, диде шагыйрь. Мине агулау кемгә кирәк? Диде хан. Әллә сорады, әллә уйларын кычкырып әйтте. Кемгә хаҗәт бу? Габделлатифны Казан ханын әсир кылу, зинданда черетү кемгә кирәк? Диде Мөхәммәдияр. Бар ул оста шакмакчылар. Кайсы шакмакны кайсы шакмакка куярга белә алар. Кирәксә сугып ала, кирәкмәсә урынын алыштыра. Син 4нче хакыйкатьне әйттең бүген, диде хан. Казан ханнары хан түгел, шакмак, дидең син сәяси телдә. Хәлем китте. 5нче хакыйкатьне әйт. Мин сарайдан гына түгел, Казаннан ук китәм. Урдаларның барын әйләнәчәкмен. Үз мәсләгемне туганнарга ирештерәчәкмен. Бәлки, син хаклыдыр, диде хан. Ул көчкә сөйләшә иде инде. Бәхилләп кит. Атымны ал. Казнадан акча ал. Мине бәхилләп кит. Мөхәммәдияр аяк үрә басты. Ханның ялварулы чырайына бакмастан әйтте. Мөхәммәд Әмин хан, Аллаһ Тәгалә сине ярлыкасын. Амин. Дип эшкәридән чыкты. Чыкканда ул нөкәрләр кигезгән укалы җөббәсен салып калдырды. Иң яхшы атымны, туртайны ал, яткәрем булыр, дип кычкырмакчы булды хан. Ләкин сүзләре үзенә дә ишетелмәде. Кулынтай остазын тыңлады да тыңлады. Мусафир инде шәкертен үгетләми, бар тик үз алдына сөйләгәндәй фикер чәчә иде. Шәкерт үзе уйласын, шәкерт үзе аңласын янәсе. Шушы мөхиттә аның урыны кайда булырга тиеш? Кулынтай ауны онытты кебек. Соңгы сөйләшү беткәч тә, җегет күнчәк капчыгыннан сорнайын алып уйный башлады. Мусафир да биштәреннән сорнайын чыгарды. Бәгырьләр үзгәләнерлек итеп уйнады алар. Дала өстенә дә, Байкүл өстенә дә уфыккача иңрәп моң җәйлә. Уйнаучыларга сүз кирәкми иде. Алар бер-берсенең уйынын да ишетә, максатын да яхшы аңлый иде. Хәл ителде. Җәһәт кенә әйберләр җыйналды. Икесе дә куыш өстенә намазлык җәеп, намаз укыды. Тәфсилләп, ашыкмыйча гына озак итеп дуга кылгач, кашыр өстенә бар мөлкәтләрен төяп, алар юлга чыкты.
Сарайшык. Былай килештеләр. Мөхәммәдиярның Казаннан яшертен сәфәр чыгуында, Карымта сугышында янып беткән санаулы таргын тукымы Колынтай да шын исемнәрен яшереп, йөзләрен танытмаста итеп, Нугай йортының пайтәхете Сарайшыкка керергә булдылар. Шуңа күрә Колынтай үз исемен онытырга, Кыршак кушаматы белән йөрергә, Казанның олы шагыйре остаз Мөхәммәдияр Мәхмүд Хаҗи угылы да Атакай Дәрвиш атлы булырга тиеш иде. Сарайшыкта Кара бистәнең аргы бер очында җир идәнле бер алачык төзергә, шул алачыкта яшәп, арык кына булса да берәр ат юнәтергә иде максатлары. Мөхәммәдияр ул арада сарайга үтеп, ил агасы Муса казый игътибарын яулап, изге киңәшләрен әйтергә тиеш иде. Базарда төрле хәбәрләр була. Төрлек туар, кызыл мал, тәм-том, алтын көмеш кенә түгел, гыйш-гыйшрәт эшләре дә, сәясәттәге яңалыклар да, хәтта ил ханының серле эшләре турында мәгълүмат та җыярга була базарда. Базарның мал-мөлкәттән башка тагын ике кыйммәтле нәрсәсе бар, дип уйлады Атакай Дәрвиш. Берсе колак, икенчесе тел. Бу очракта Атакай Дәрвиш белән Кышчы Гылан телсез иде. Аларның колаклары гына бар иде. Санай җәя, уклы садакларын иске мускыга төреп, кашырның ян ягына бәйләп куйдылар. Затлы нәрсә күзгә шалынмасын, карт Дәрвиш белән ил гизүче сабый дип уйласыннар янәсе. Әйбер бәһәләре белешкән булып, алар торак сатучылар янына килеп җиттеләр. Кара бистәнең иң очында бер җимерек алачык бар икән. Бәһәсен сорагач, рәттә торучы агай көлеп әйтте. Хуҗасыз ул, бәясе юганың, бар да кер, диде. Бу алачыкны алачык дип тә әйтеп булмас иде. Түбәсе юк, ишеген кайрып алганнар. Ике оста алачыкны рәтләштереп, ишек авызына киез каплап куйдылар, кипкән камыш үреп, түбәсен яптылар. 2 көннән торак яшәрлек хәлгә килде. Ишек алдында тандыр да пәйда булды. Кырша Гылан карт кашыры белән камыш, кизәк ташып куйды. Кара бистә кешеләре урам башындагы бу шүплек оясының матур җинак өйгә әверелгәнен күреп хайран калды. Карт атасын тәрбия кылып, аны улылап торучы яшь улан Кыршакны да, Дәрвиш Суфи Атакайны да Кара бистә халкы ошатып өлгерде. Базарда йөри торгач, күрше-күләннәр сөйләшкәнне тыңлый торгач, ике нәрсә: Муса әмирнең үлем түшәгендә ятуы, Юсуф Мирзаның яшь хатыны бүген иртәгә бала табачагы ачыкланды. Вә дәхи шушы ике сәбәпкә сылтау аркасында Сарайшык каласына Муса әмирнең барча уллары, күрше-күлән, кунаклар җыелачагы беленде. Муса Идегәй оныгы Ваккасның угылы иде. Муса угыллары арасыннан Юсуфны айручанлык сөя иде. Изге Якуб төпчеген ничек сөйсә, Муса әмир дә угылы Юсуфны шулай сөйде. Ничек шулай була торгандыр ул, балаларның һәр барчасы якын юкса. Әмма тора-бара ачыклана ки, аларның барысы да бер үк дәрәҗәдә якын булмый икән шул. Хәтта сөймәгән балаң да була икән. Әмир Муса күпне күрде, күпне белде бу җиһанда. Нугай иленең улуг әмире булып узак яшәде. Инде бу дөньяда аңламаган нәрсә юктыр кебек иде. Үлем ястыгына угач, әҗәле якасыннан тоткач, ул аңлады ки, гап-гади бер нәрсәгә аның җавабы юк икән ләбаса. Ни өчен ни дистә бала арасыннан Юсуфны якын күрде ул? Юсуф пәйгамбәр белән адаш булган өченме? Нигә соң ул Шыгай угылын үгидәй итте? Исмәгыйльне Юсуфтан кала иң якыны күрде. Айтәкне кулына алып та сөйгәне булмады. Шулай да Айтәкнең хыянәте булмады. Шыгай аңа рәнҗү сакламады. Ә менә Исмәгыйльдән курка бугай. Әйе, Юсуф миһербанлы бала булды. Ләкин ул умырткасыз. Сөйеп үстергән балалар айруша миһербанлы, ярдәмчил булырга тиеш иде юкса. Үгидәй күргәннәре аны сөймәс булып, аңа каршы астыртын хыянәт кылырга тиеш иде кебек. Юк бит. Ул уйлаганча булмады. Айтәк Мирза ул авырса яныннан китмәде. Юсуф юаш иде. Шул юашлыгына күрә ул кайчак башкалар ихтыярына кушылып, үз күңеле теләмәгән эшләрдә катнаша килде. Кем калыр аннан соң Сарайшык тәхетендә? Шейх Мамаймы? Юсуфмы? Әллә язмыш Исмәгыйльгәме елмайыр?
Әлбәттә, иң өлкәне калыр. Әмма жай туры килеп, Исмагыйль илгә хуҗа булса, Нугай илен һәлак итәчәк. Исмагыйль бер ялтыравыклы пәке өчен дә бөтен илеңне сатып бетерәчәк. Ил мәшәкатьләре белән гомер үткән дә киткән. Үз балаларыңның кай якка каерылып үскәнен сизми дә калгансың. Ни генә булмасын, Әмир Муса барыбер Юсуф белән Исмагыйльне ныграк сөя иде. Инде алар үзләре бала атасы. Үрчесен нәсел, ишәйсен токым. Юсуфны сабырлыгы өченме ул шулай сөя? Шулай икән Исмагыйльне кайнарлыгы өченме ярата? Баксаң, Айтәк тә сабыр, баксаң, Шыгай да кызу холыклы ләбаса. Муса түрә күзен йомды. Кул ишарәсе белән якыннарына китәргә кушты. Ялгыз калгач ул, уйламаска тырышып, үзен йокы дулкынына ташларга булды. Аяк кулларын иркенгә куйды, башы мендәргә батыбрак кирде. Ләкин йоклап китә алмады. Йокылы уяулы бер халәттә ятканда аның зиһене яктырып китте. Зиһенендәге күз явын алырлык яктыга ул күзен ачты. Яктылык юкка чыкты. Эчкәре бүлмә караңгы иде. Муса әмирнең баш очында ике чырак тынык кына яктылык сирпеп янып тора. Зиһендәге балкыш карт әмир эзләгән сорауга җавап иде. Ул үзендә дәрт гайрәт сизде, хәтта турып утырды. Дөрес, диде ул үз-үзенә. Кайсы хатыныңны ныграк сөйсәң, шуннан туган баланы да айырыбрак яратасың икән. Әмир ләззәтле елмаеп куйды. Ни сәбәпле соң Әмир Муса 4 хатыны арасыннан Болгар бәгенең кызы Көнсулу бикәне, Юсуфның әнкәсен айыруча сөйде? Башка хатыннарыннан укымышлырак булгангамы? Баксаң, хатыннарның берсе дә алай шырнадан түгел. Шибәр булгангамы? Юктыр. Шибәрлек, нәфислеккә килгәндә, 3нче хатыны Шәйбани тукымы Дивай ханымны бөтен тирә-як халкы гүзәлләр гүзәле саный. Моны аңлатып булмас кебек. Яраттыра белә иде ул мәрхүмә Көнсулу. Ярата да белә иде. Көнсулудан туган уланны сөйми мөмкинме соң? Ул матур ир балага Юсуф исеме кушмый кем дип кушасың? Әмир Мусаның соңгы көннәре якынлашты. Бу турыда ул үзе дә бик яхшы белә иде. Сарайның атаклы табибы Әүлижан хастаны юатмак булып, "Әмирем, күпкә бармас, озакламый аякланырсың", дигән булды. Муса түрә аның ялганын үтәли күреп сизеп торды. Шулай да, "Бирсен Хода, амин", дип җавап кайтарды. Әүлижан чыгып барышлый сарай биләргә әйтте. Шатлангандай көр тавыш белән әйтте. "Озак тормас", диде. Санаулы гына сәгатьләре калды. Ил хуҗасы Муса әмирнең үлем хастасы алып түшәккә уганы турында белдерер өчен 4 якка 4 чапкын җибәрделәр. Ләкин атаклы табиб Әүлижан ялгышты. "Бу тинтәк Әүлижан мин үләсенә куана", диде Әмир Муса. "Мин тиз генә үлмим әле." Шыннан да исә әмир оныгының бүген иртәгә туачагын көтә иде. Мусаның уллары, кызлары күп булды, шөкер. Оныклары, торыннары да санап бетергесез. Фани дөньядан китәр алдыннан соңгы оныгын күрмәенчә ул жан бирмәс. Ширдән түгел, тузы бүлә ул. Тузы бүлгәндә кеше үз ихтияры белән гомерен берничә көнгә азайта ала. Чапкыннар күрше улысларга тиз барып җитте. Муса түрәнең бәхиллеген алырга дип бик күп бәкләр, мирзалар сарайчыкка юл алды. Атасы аяктан калгач та Юсуф бөтен йорты белән сарайчыкка килгән иде. Әмир Мусаның теләге илә аның уллары һәммәсе дә хатыннары, балалары белән бергә килергә тиеш иде. Юсуфның яшь кәләше, Казан йортыннан төшкән килен, Мәхмүд Хаҗи кызы Сайгөле соңгы көннәрен йөри. Юсуф мирзаның бөтен йорты аның баладан котылуын көтә. Бу баланы 3 кеше айыруча көтеп, җанын кая куярга белми йөри. Нугай йортының хуҗасы Муса үзенчә көтә. Юсуф мирзаның үз уйлары. Ходай Тәгалә аны кимсетмәде. Ул 8 ир бала атасы булды. 31 яшен тутырганда менә 9-сын көтә. Шулай да беренче баласын ул айыруча түземсезлеген җуеп көтеп алды. Аның уенча беренче бала ир олан булырга тиеш иде. Яудан кайтканда каршы чабып килеп, "Юсуф мирза, угылың бар", дип сөенчә әйткән җайдакка иң яраткан атын бирде. Беренче угылы Юныстан соң ул, дөрес,
алай ук ясканмады. Аңа ир олан булса да, кыз бала булса да, бер булыр сыман иде. Ир олан көткәнгә кыз, кыз көткәнгә ир бала бирә язмыш дигәндәй, Юсуфның хатыннары бер-бер артлы гел ир оланнар таба торды. Угылы туган сайын аңа көнләшеп караучылар да булмады түгел, ләкин ул моңа артык игътибар итмәде. Үзен, не әйтсәң дә нәсел үрчи, ил тоткасы баһадирлар күбәя, дип юатты. 8 ир олан тугач, Казан бәге Мәхмүд Хаҗи кызы Сайгөле тутайга өйләнеп, яшь кәләш буйга узгач, Юсуф мирза уйга батты. Бу сабый кыз бала булсачы дип ялварды ул. Ни өчен Юсуф мирзаның күңеле кыз олан исти иде соң? Күрмәгәннең күрәсе килә, күргәннең качасы килә дигәндәй, Юсуф мирзага кыз бала кирәк иде. Бу турыда ул һич кемгә бер сүз әйтмәде, сиздермәде. Шиксез, кылана Юсуф мирза диярләр иде. Әмма ул кыланмый, шын күңелдән кыз бала тели иде. Аның кыз теләвендә үзенә күрә олы бер мантыйк та бар, әлбәттә. Кайчанда булса атасы Муса түрә бу дөньядан китеп барыр. Нугай йорты ир кардәшләргә улыслап бүленер. Юсуф мирзага иң яхшы җәйләүләр, иң шәп кышлаулар тияр. Ихтимал кайчанда булса Нугай иленең пайтәхете сарайчыкта ул Юсуф әмир утырыр. Менә шулай 8 угылына 8 мәмләкәттән кыз ярашып, Юсуф мирза Нугай йортын бөек дәүләтләр дәрәҗәсенә күтәрергә хыяллана. Шул киленнәр арасында аның кызына өйләнгән бер шаһзадә дә булса, яманмы ни? Нур өстенә нур, мөлкәт өстенә мөлкәт булыр иде. Шулай бер вакыт Мәхмүд Хаҗи хатыны Һадия бикәгә: "Сайгөлегә әйт, аны сорап Нугай әмире Муса угылы Юсуф мирзадан яучылар килде. Бераз уйларга ирек куй да, олы кодаларның сүзен җиргә салмаслык җавап алып кил", диде. Сайгөленең Юсуф мирзаны хан болындагы Сабан туенда беренче тапкыр күргәне бар иде. Казан ярминкәсенә дә Юсуф мирза гел килә иде. Юсуф мирза аңа текәлебрәк карый сыман иде. Йола гадәт, шәрәфе өчен генә ул бер тәүлек шамасы уйлагандай итте. Ул риза иде. 40 көн туен, 40 көн уен ясагач, Сайгөле Газиз Казаныннан Нугай иленә килен булып төште. Балага узганын белгәч тә, Сайгөле ир бала булсачы дип теләкләр теләде. Күрәзәчеләргә күренде, фаллар ачтырды, төшләрен юратты. Барысы да Сайгөленең беренче баласы угыл булачагын әйтте. Аны бәхет басты. Угыл туса аңа Сөйен исеме куштырачак. Сөйен бәк. Матур исем. Ул һичшиксез баһадир булыр. Аны Казан бәкләренең бер затлы кызына өйләндереп, Казан сараена кодагый булып йөрү теләге Сайгөле өчен тора-бара татлы бер хыялга әверелде. "Гаҗәп", дип куйды атакай. "Гаҗәп бу фани дөнья. Яшәү белән үлем янәшә. Әллә үлем белән яшәү янәшәме? Үлем эчендә яшәү, яшәү эчендә үлем." Суфи дәрвиш кыяфәтле Мөхәммәдияр сөекле сеңлесе Сайгөле өчен куана. Фани җиһанда бәндәләр мал бүлешә, талаша. Яу ирләр бер мизгелдә кырылып бетә. Хатыннар бала таба, нәсел үрчи тора. Ир олан туса, шул яуларның берсендә һәлак булыр. Яки ата малын бүлешкән чакта үз туганнарын суяр. Кыз туса, янә гарасатлар упкынын каплар өчен күпләп бала табар. Үлем ястыгындагы олы түрәнең хәле яхшырганлыгы турындагы хәбәр илгә тиз таралды. Табиб Әүлиҗан өчен ничек булса да бер иде. Түрә үлсә, аның юравы дөрескә чыгачак. Табибның абруе тагын да артачак. Янәсе, Әүлиҗан хәтта әҗәлнең кайчан киләсендә алдан әйтә ала. Түрә терелеп китсә дә табибка куаныч. Әнә, Әүлиҗан биргән дарулар Муса казыйны әҗәл тырнагыннан тартып алды дип сөйләячәкләр. Карабистә өчен хан үлсә дә, ханзадә туса да бимаза дигәндәй, халык үз җаена тырмаша. Шулай да булачак һәр ике яңалыкны һәркем түземсезләнеп көтте. Сарайчык тирәли затлы тирмәләр кора баштадылар. Күрше тирә улуслардан ру башлыклары, әмир Муса тукымнары, дусларының балалары, кодабиләр, яшь мирзалар, илчеләр җыелды.
Нугай йортының улуг түрәсе Мусаның җеназасынамы, әллә туачак улының бишек туенамы җыела бу халык? Ничек булса да булгандыр, килгәннәр бистәдә иркенләп җәелеп сәүдә итә башладылар. Атакай Дәрвиш яңа бистәдә мирзалар рәтендә Исмагыйль мирза тирмәсе белән янәшә Дилазар мирза өйе куелганын белде. Сунарчылар. Сөрәнчеләр Карабиштә күшәләре буйлап быргы уйнатып, атаклы кунакларның ауга чыгачагын игълан итеп йөрделәр. Хаста түрәнең кәефе яхшыру сәбәпле кунакларның да күңелен күрү кирәк иде. Ир-егетләр ерак елга җәйләвенә ауга барачак икән. Мәркәздән, хан сарайдан, кәрван сарайдан биеп торган атларга атланып, яу ширүдәй булып, сунарчылар агылды. Далбай быргы кышкыртып, дум-думбак, бәрабаннар кактырып, аксөякләр сунарга бара. Иң алда Муса әмир балалары. Алар белән янәшәдә олы кунаклар. Аларга кош чиярләр иярде. Аяклары көмеш чылбыр белән бәйләнгән ау каршыгалары, кайсысы күн беләксәгә баскан, кайсысы тугры агачка кунаклаган турымтайлар, жүрү кызгын, саңсар бөркет, тарлан каршыгалар җилпенеп ала. Алар йөрәкләрне җилкетеп ара-тирә шаңгылдап, кыңгылдап куялар. Сунарчылар алайын сәламләргә бөтен Карабиштә халкы урамга чыккан. Алачык янында ике бүкәнле сайгакта Атакай Дәрвиш утыра. Кыршак улан аның янәшәсендә басып тора. Сыкланмаслык түгел иде бу күренешкә. Атларның нинди генә юк. Юсуф мирза Күктимер атта уйнаклый. Бу атның дөнья бәһәсе торганын белү өчен бер карауда җитә. Исмагыйль мирзаның аты быргы бәрабан тавышын санагандай тояк тибеп туп-тур атлый. Атлар сизгер кулаклар. Үзләрен күзәткәнне аңлагандай, менә миңа карагыз сез. Менә мин ничек атлыйм дигәндәй күк, тамаша өчен шулай купшы вә гайрәтле күренергә тырышалар сыман. Бәлки хуҗалары атларын юри шулай уйнаклата торгандыр. Ихтимал, мең күз карап торганда, кайсы ир-егетнең үз атын мактатасы килмәс. Шуны җөпләгәндәй, һәр җайда артыннан: «Ай-һай-вай, тәт-тәт-тәт-тәй, бакшы, һәй сылу малкай» дигән сүзләр ишетелеп кала иде. Исмагыйльдән бераз гына арттарак һәм бераз гына яндарак килүче яшь айгырны күреп, бөтен кеше ах итте. Атакай Дәрвиш тә халыкка кушылып: «Субханаллах, машаллах» диде. Кияс кызлар кебек шундый йомшак итеп атлый иде малкай. Үзенең бер генә төге дә, ияргә кадакланган мәһабәт шаһзадә дә селкенми иде. Кыршак тетрәнеп куйды. Аның башына кан бәрде. Атакай Дәрвиш игътибарыннан кыршакның еш-еш мышнавы читтә калмады. Атакай Дәрвиш аны беләгеннән каты итеп тотты. «Сабыр», диде ул. «Кузгаласы булма». Кыршакның нилектән куырылганлыгын Дәрвиш аңлап өлгергән иде инде. «Бу Дилазар мирза», диде Кыршак Атакай колагына. Дәрвиш «әйе» дигәнне белдереп баш кагып куйды. Алашык белән тигезләшкәч, башын бер якка кайырып, ат кешнәп җибәрде дә алга ыргылды. Дилазар үзәңгегә нык басып, тизгенен каты итеп тартып куйды. Йөрәк яргыч кешнәү тавышы Карабистә буйлап җәелеп китте. Кыршак улан алашыкка йөгереп кирип китте. Кан дошманының йөрәгенә батырасы хәнҗәр сәке йөзлегенә баткан иде. Дәрвиш дәшмәде. «Üzгәләнсен», диде. Ярсу Кыршак үзеннән үзе тынычланды. Жан ашуы белән йөзлеккә кадалган хәнҗәрен ул көчкә тартып алды. «Агам, Атакаем», диде Кыршак. Дәрвиш артык сабыр, әмма катгый тавыштан сискәнеп китте. Кыршак олыгайып калган кебек тоелды аңа. Мөхәммәдияр Дәрвиш аңлады.
Аның алдында халыкның булачак баһадиры басып тора иде. «Атакай!» диде яшь баһадир. «Нәселемне суеп, яндырып, мал мирассыз калдырган шул Дәҗҗалның шушы изге туфракка басып йөрүен мин алкышларга тиешме?» Атакай сүз катмады. Кыршакның сүзе төкәнмәгәнен ул сизде. «Син остазым, Атакай! Син минем бабам! Мин синең балаң!» Мөхәммәдияр шак кына чайкалып куйды. Ике чигәсенә кан бәргәнен сизде ул. Бихуш йыгыла барганын аңлады, ләкин тиз генә исен җыеп, тирән итеп сулыш алды һәм кинәт дөп-дөп бәрә башлаган йөрәген тынычландырып өлгерде. Әмма чигәгә ургылып менгән кан күз яше бизләренә сугып өлгергән иде инде. Дәрвишнең күзләре дымланды. Хәләле белән алар яратышып, ярашып яшәделәр. Тик Аллаһ Тәгалә аларга бала бирмәде. Бала теләү икесендә дә куәтле булды. Шулай да алар бу турыда сүз кузгатмадылар. Шушы теләкнең тормышка ашмас бер хыял гына булып калачагын Мөхәммәдияр аңлады. Бу хыял сагыш булып хәләленең йөзенә сыланды. Сары су булып ятты шушы хыял. Моң булып Мөхәммәдиярның шигырьләрендә, сырнаенда гомерлеккә оя корды. «Син минем атам, син минем бабам, мин синең балаң» дигән сүзләр, ихластан әйтелгән сүзләр аның өчен сагышлы бәхет, әче ләззәт китерде. «Балам» дип кенә әйтә алды. «Балам». Мөхәммәдияр күз яшен күрсәтмәс өчендер ахрысы, колынтайның башын күкрәгенә кысты. Алачык эче тып-тын иде. Тынлыкта шиллә шикерткәсенең колак яргыч шырылдавы җанга җиңеллек биргәндәй булды. Әче күз яше улан җилкәсенә тамгач, калган яшьләрен әче төер итеп кире йоткач, Мөхәммәдияр кыршакны кочагыннан ычкындырды. Кыршакның да китек күңеле тулган иде. Аның да ике бөртек күз яше үги атасының изүенә тамды. «Атакаем», диде кыршак, «бер теләгемне кандырырга рөхсәт бир. Башкача васиятеңнән чыкмам. Мин Дилазарның нәсел-нәсәбенә йогынмамын. Тик үзен...» Ата сүзсез калды. Димәде дәрвиш, димәде. Бер үчнең нинди бәләләр китерәчәген кем үлчәгән? Бу турыда янә сүз кузгатучы булмады. Әмир Муса. Сунарчылар ауга киткәч, кала бушап калды. Ара-тирә Хансарай белән Сунар ыстаны арасында багланыш хәбәр ташучы чапкыннар гына тупырдап шабып уза торды. Үлем түшәгендәге түрә, тулгак ястыгындагы Мирзабикәнең хәлләре үзгәрешсез иде әле. Хаста ата янында Шейх Мамай калган иде. Ул атасын борчымас өчен ятак эшкәрисеннән чыгып, ишекне ярымачык калдырып, алгы бүлмәгә үтте. Хәл белергә килгән туган тумаша, агай-ру, илчеләр Сунарга киткәч, сарайда сәер тынлык урнашты. Хатын-кызлар, аш-сучылар пышылдап кына сөйләште. Аяк очларына гына басып йөрде. Сарайдагыларның шулай илтифатлы булырга артык тырышулары Муса әмирнең ачуын гына чыгара иде бугай. «Эй, кем бар анда?» дип кычкырды ул. Шейх Мамай бәк атылып атасы катына керде. «Нәрсә кирәк, атакай?» диде Шейх Мамай бәк. «Атаң башы кирәк», диде хаста. «Барчасы да Сунарга алакмагандыр бит». «Юк, атакай, сарайдагылар да китмәде», диде бәк.
Сарайдагылар берәр нәрсә ашап дөмекмәгәндер бит. Юк, атакай, диде бәк. Сарайдагылар һәммәсе дә үз урынында. Алайса нигә сөйләшмиялар? Нигә йөрмиләр? Бимазаламаскадыр. Сарай үлек чыккан йорт кебек. Сез тавышланмагач, әнә шикерткәләр үкерә. Шыдар әмәл юк. Кеше тавышы булса, шиллә бүҗәге булай каты ишетелми ул. Сөйләшегез, яшәгез. Ызгырсыннар, йөрсеннәр шунда. Атакай саташа башлады бугай дип уйлады Шейх Мамай бәк. Әмма атасы янә кабатлап буйыргач, эчкәридән чыгып, сарайдагыларга сырхауның гызырын җиткерде. Гызыр нәтиҗәсез калмады. Шыннан да сарайда тавышлар ишетелә башлады. Колак тондыргыч шиллә бүҗәкләренең тавышы кимеде. Яхшылык эшлиләр янәсе, дип мыгырданды түрә. Тизрәк котыласылары килә, кабаланалар. Өлгөрерсез, мин мәңгегә килмәгән. Шейх Мамай бәк алгы бүлмәгә кереп, бүҗәк шырлаганга калгып кына киткән иде эчкәридән. Кайсыгыз баранда? Дигән тавыш ишетелде. Нәрсә кирәк, атакай? Дип ул тагын эчкәригә кереп китте. Сайгылы килен ни хәлдә анда? Диде түрә. Юк әле, атакай, юк, диде Шейх Мамай бәк. Күшә як тәрәзәдән авазлар ишетелде. Бар кит, йолкыр сукбай. Ни калган саңа, асыл сарайда? Дип акыра ике капка караучы. Әмир түрә сырхау гуй, кайтарыл. Кем баранда? Ни сәбәптән акыра тоткавыл? Диде түрә. Шейх Мамай бәк җилтерәп чыгып чапты. Күшә яктан тавышлар көчәйде. Кемдер ни нәрсәдер кычкыра, шик юк ки, берәүнең хаста түрәгә йомышы бар иде. Кем булыр ул? Сайгыленең баладан кытылуын хәбәр итәчәкме ул? Әллә сунар чыккан мирзалардан бер-бер хәбәр китерәме? Алай дисәң, ни өчен капка янында гауга? Шапкыннарны тоткавыл бик яхшы таный. Танымаганнарның кулларында Муса әмир ярлыгы була. Кем булса да бер түгелме? Түрәгә һич кемсә куркыныч түгел. Агу да, мылтык та, ук та, пычак та куркытмый аны. Ул мутлакан ирекле. Бу уңайдан Муса әмирнең эченә куаныч инде. Ирек төшенчәсе аның өчен байлык, мал, җәйләү киңлеге, бала аныкларның да булуы белән янәшә йөрде. Баксаң, кыл булгансың икән. Мал кылы, балаларының кылы сыйфатында түрә булып гомер кичергән икән ул. Балалары җир җәйләү өчен талашса да, дус булып бергә атаны тәхетеннән куарга сүзләшерләр дип коты алынып яшәгән бит. Баксаң, ул менә хәзер ирекле. Ул бар яклап, ягъни мотлак ирек иясе. Керсен, җибәрегез, диде түрә тыны капкан Шейх Мамай бәккә. Шикле бер сукбай ул, атакай, диде бәк. Кабатлама, кабатлатма. Җегәрем былай да санаулы, диде әмир. Ишек катында буйсынулы дәрвиш күренде. Шикләнмә, тәкъсир. Җиббә миске, ямаулы, әмма юып җилләтелгән, диде дәрвиш. Кем син? Диде әмир. Кем дип сорасаң, атым ул Шахсавардыр, диде дәрвиш, тәгъзименнән күтәрелмәстән. Әмма Идегәй угылы Норадын, Норадын угылы Ваккас, Ваккас угылы Муса казый белән мән дүрт диварның шаһитлыгында гына муназир улырман. Хаста түрәдә гайрәт артты кебек. Ул янында ирекле ир торганын аңлады. Калкая төшеп, әле һаман буйсынулы тәгъзименнән кайтмаган суфи киемле дәрвишкә бакты. Дәрвишнең буе шул кадәр сынган иде ки, түрә дә, Шейх Мамай бәк тә килмешәкнең чырайын күрмәделәр. Түрә уң терсәгенә таянган килеш, сул кулын чыгыш ягына изәде. Шейх Мамай бәк җиңел атлап эчкәридән чыгып китте. Калык, диде түрә. Дәрвиш җиңел генә аякланды, әмма кулын күкрәгендә кушырып, ярым бөгелүле калды. Норадын баба үз кулларына күтәреп сөйгән, тулы бер гасыр яшь яшәгән, тулы бер гасыр аш ашаган Нугай би баласы түрә Муса казый баба алдында башым июле, диде дәрвиш. Тамак хакына көн үтсенгә сүз куертып, хан түрәләр мактап гомер киметкән сафсата суфиларын Муса казый күп күрде. Әмма бу дәрвишнең буш баш түгеллеге теленә чыккан иде. Кем син? Диде түрә.
Хәлсез хастадан икенче тапкыр бүрек сөалене кабатлату хәттин ашкан бер тәрбиясезлек булса да, Әмир Муса кыяфәтенә ризасызлык чыгармады. Баксаң, мөгаен түрә бөтенләй ул түгелдер. Менә шушы ирекле ир, юллар, кәрван сарайлар хуҗасы дәрвиштер түрә. Муса баба, син шалкан ят. Минем сүзем озын, өйләгәчә булыр, диде дәрвиш. Дөрес, дип уйлады Муса казый. Ул түрә, ул бойыра, ә мин кыл, аңа буйсынам. Муса Әмир ястыгына шалкан ятты. Дәрвиш җиң эченнән сорнайын алды. Тирән сулыш белән күзен йомган килеш ишетелер-ишетелмәс көй башлады. Сырхау түрә өчен генә, башка һич берәү ишетмәсенгә уйный кебек иде ул. Муса казыйның да бәбәкләре ябылды. Ул аңлады. Бу әдәми зат тарихның үзе. Сырнайдан Габдулла Әмир кызы Янмас Гайшә көе чыга. Янмас Гайшәне борынгы бабабыз Идегәй дә бик сөенеп тыңлаган диләр. Көйдән соң салмак тавыш белән дәрбиш тулга бәйтә башлады. Бу Идегәй баба дастаны иде. Өйләгә озан башланырга 5-10 дакыйка вакыт калганда, дәрвиш туктады. Идегәйнең башын кискән барын булды. Баш китергән ширин булды, диде дәрвиш көйсез генә. Муса түрә хәрәкәтсез ята бирде. Әйтерсең лә ул мәрткә киткән иде. Тик үткер күз аның ахшар кебек кансыз чырайына бакса күрер. Түрәнең борын яфраклары салмак кына, сирәк кенә сизелер-сизелмәс кенә киерелеп ала. Тыгыз ябылган күз кабагындагы сирәк керфекләре әз генә, күренер-күренмәс кенә дерелдәп куя. Муса түрә бүген үлеп бара торган зиһененә икенче хакыйкатьнең якынайганын сизде. Гасыр тутырып килүче урт тешләрен аша бетергән, яна 5 теш чыгарган Муса Әмир үләр алдыннан гына яши башлаганын аңлады. 30-га җиткәч, ул үз алдына 20дә ахмакларның ахмагы булганмын икән диде. 50дә ул 40 яшьлегендәге кыланмышларыннан уялды. Инде 100-не тутырганда, китәргә атлары җигүле булганда, ягъни бүген иртәгә җир куйнына керергә торганда, ул яна әйтте. Үз алдына түгел, аякларын бүкләп келәмдә утыручы, хикәясен тамам итеп, дуга кылучы дәрвиш ишетсен дип әйтте. 90 яшьтә дә миңа акыл иңмәгән икән, диде дә хайран көр тавыш белән сөйли башлады. 90-да кермәгәнне 100дә кермәс. Кергәне чыгып бетәр. Бәс, дугачы дәрвиш, карар кылдым. Тапшырдым бер Аллаһның үзенә. 100 яшемне тутырмасмын. Дәрвиш 97 ел яшәр Муса түрәнең акылы камил, рухының нык икәнен күрде. Һәм 3нче тапкыр соратмас өчен әйтә куйды. Кем дип сорасаң әгәр, атым шул Шахсәвардыр. Атамыз Мәхмүд хаҗи, атым Мөхәммәдиярдыр. Муса түрә яна калкайды да, аяклан хаҗи угылы хаҗи Мөхәммәдияр, диде. Түрәләр тез йөгенергә тиеш синең алда. Биртәйгән тупыл тал каршында бөгелә алмас, шартлап сынар. Хаста булмасам, вә Аллаһ, мин тезгә төшәр идем синең алда. Мөхәммәдияр 2 кулын сузып аягына басты. Килше, күрешәйек, диде хаста. Икесе дә бу күрешүне озаккарак сузарга теләде. Бер селкеделәр кушылган кулларны, 3-10 селкеделәр. Ә күзләр, карашлар сүздән дә байрак мәгънәле иде. Беренче вә соңгы мәртәбә, диде карт түрә. Хат мәктүп сөйләүчеләр аша алар бер-берен бик яхшы белсәләр дә, ни гомер яшәп күрешкәннәре булмады. Казан җәрминкәләренә Муса Әмир килгәндә, 2 тапкырында да Мөхәммәдияр хаҗи сәяхәттә булды. Мөхәммәдияр дәрвишлек кылып сарайшыкка килгәләгәндә, Муса бәк яуда калды. Мөхәммәдияр хаҗи чыгаргандыр бу бәйтне дип уйлаган идем аны. Хәзер инандым, диде Әмир Муса. Борынгы бабабыз Идегәй бәк тугрысында җырулар бар. Бәйтчеләр бәйт көйли. Булай да мул, булай да назик сәнгать.
Шаһнамә күк олуг дастанны әле ишетәм. Бүген үлсәм, белми китәсем икән. Дәрвиш дәшмәде. Ни өчен атыңны, йөзеңне яшерәсең булай, диде түрә. Бу җиһанда бәндәнең исеме үз җисеменә зыян, Әмир Муса баба. Муса түрә Казан хәлләреннән хәбәрдар булып, кияүе Мөхәммәд Әмин ханның Мөхәммәдиярга салган җәзаларын да яхшы белә иде. Шулай, диде Мөхәммәдияр. Шагыйрь язар шигырь, түрә язар ярлык, ярлык шигырьне басар. Шагыйрь иленнән качар, 2 тапкыр хаҗга бару минем өчен зарурият түгел иде. Казанында урын тарга күрә, нишарадан бишара, бишарадан фәкыйрь хаҗ шаба. Икесе дә тынып калды. Муса түрәгә хакыйкать ачыла бара иде. Ул Мөхәммәдиярның астарлы сүзен бик ачык аңлады. Мөхәммәд Әмин хан турында әйтелгән сүз Муса әмиргә килеп тиде. Нугай йортында да шундый хәлләр булды шул. Туган башын туган харап итте. Нугай башын татар ашады, татар башын татар ашады. Киче сырнайчы шагыйрь Таргын Мирза тукымы Муса түрә вилаятында һәлак булды. Таргын тулгып әйткәннәрдән Исмәгыйль Мирза үчләнеп, Дилазар Мирзаны Таргынга өстөрде. Муса түрә хәзер генә аңлый дөньяны. Аның сөекле угылларыннан берсе Исмәгыйль соран кебек үзгәрүчән, бәгыре каты, холкы үз кирәгенчә үзгәрә дә тора. Соран җәнлек сары яфраклы үлән арасына керсә, саргая, кызыл яфракка менсә кызара, ак мөхиткә ләксә бузара. Исмәгыйль Мирзаның сорандай җитлеккәнен ул күрми дә калган булып чыкты. Бөтен йортны булгатучы шул Исмәгыйль Мирза иде. Дилазар Мирзага чебеннән дөя булган бәндәгә, чылбырдан эт булган хайванга Исмәгыйль кебек ия хуҗа кирәк. Алар икесе булганда мәҗлестә олы гауга чыга. Булмады. Булмады. Нугай йортында булай да шагыйрь халкы аз. Бар укымышлы мирзаларның хыялы Кырымгамы, Казангамы барып бәк булу иде. Таргын Мирза малга хирис булмады. Аның җәйләүләренә кышлауларны әкренләп тоз күзле Дилазарлар, Исмәгыйльләр басып кереп, малларын барымтага куып, ахыр чиктә сыныкка сылтау табып, җир йөзеннән борынгы бер нәселне себереп түктеләр. Нишләп Муса казый чак кына элегрәк, һич югы 10 ел элек күрмәде, аңламады бу эшләрне. Югыйсә Мәскәүне шүрләтеп торган Казан тәхетендә аның кияүе, кызы Фатыйма Султанның хәләле Мөхәммәд Әмин хан утыра. Алтыннан сүрә яздырган, кеш туннарга төренгән, дошманнарның өнен туздырган Ибраһим хан аңа кияү булды. Нугай йорт Мирзаның колын ял булса менгәне, кеш тун булды кигәне. Җәйләү тулы жылкы тай, тарлау тулы амбарлар, кышлау тулы сандыклар, тыбыршык менгән 200 мең кылышы бар. Яна килеп, Казанның Мәхмүд хаҗи кызы Сайгөле Муса түрәнең иң сөекле угылы Юсуф Мирзада. Сәфәремнең офыгы ерактыр, Муса баба, диде Мөхәммәдияр. Мөхәммәд Әмин ханның көннәре санаулы. Әстәгъфируллаһ, диде хаста. Нинди галәмәт бу тагын? Имән кебек каты нәсел. Җайдак чыксаң, ерак офыкта, җәяү булсаң, күк кәсәдә каранлыкта пәйда булыр. Күңел күзе томаланганнарга, маңгай күзе аяк башыннан узмаганнарга ул һич күренмәс. Ул ныкта кара кыш булыр. Үләксә кызгыны кара кыш ул, солтаным. Идегәй бигә күренгән кара ныкта зурая. Кояш белән айда да кара топлар бар, хуҗам. Кояш белән айдагы топлар да арта ди. 9 илдә дан тоткан Нугайда да топлар бар. Мөхәммәд Әмин хан, улуг Мөхәммәд ханның соң тамчысы. Тәхет тирәсендә инде кызгыннар оша. Килмешәкләр басар илне. Сүзең әйт, и олы солтан Муса баба. Яшь мирзаларга таралмаска буйыр. Язгыл катгый васиятең. Нугай Казансыз, Казан Нугайсыз булса, кара кыш аска төшәр.
Кан кардәшләр, дин кардәшләр, тел кардәшләр бер-беренең бәгыренә хәнҗәр батырганда, кара кошка тәгам мал булыр. Озын гомерле кара кош, әрсез кара кош батырларыбызның мәетен ашап көрәер, тагын да озаграк яшәр. Әмир Муса ишарә итте. Мусафир сүзен өзде. Әмирнең әмер биргән кулы янә үз урынына ятты. Муса Мөхәммәдияр әйткәннәрне башыннан кичерә иде. Ни әйтте бу дәрвиш шагыйрь? Күңелемдәген әйтте ул Казан кешесе. Муса әмирнең күңеле сизә иде. Күрә иде кара кошны, әмма шул сизүне, шул күңел күзендәге кара кошны ул өскә чыгармады. Бу турыда ул уйларга ирендеме, әллә уйларга вакыты булмадымы, берәүгә дә сөйләмәде. Аңлады ул бүген сәяхәтченең тел төбен һәм тирән көрсенде дә: «Я, сөйлә, остаз, сөйлә», диде. Мөхәммәдияр янә әйтте. «Авырга алмаң, борынгы баба», диде. «Монда керергә рөхсәт көтеп торганда, мин алгы өеңдәге диварда ватык көзге күрдем. Аны Исмәгыйль углым ваткан иде», диде әмир. «Үсмер, бала чакта әле. Үзем алмаштырмадым, торсын, дидем. Сөйкле угылымның сабыйлыгын хәтерләтеп». «Юк», диде Мөхәммәдияр. «Иң зур, иң бай далалы дәүләтләр арасындагы иң шөһрәтле Нугай иленең әмире Муса сараенда ватык көзгә эленеп тору ул сәерлек кенә түгел, шомлы да. Беләсеңдер, әмирем солтаным, ватык көзгегә багарга ярамый. Йортның көзгесе ватык икән, хуҗа ул көзгене төзәттерергә, алмаштырырга вакытта, акча да таба алмый икән. Димәк, йорт фәкыйр. Яки ул хуҗа картайган, анда көзге кайгысы юктыр. Бәс, сарайда да тәртип булмаячак, сарайда тәртип юк икән, бөтен илдә тәртип булмаячак. Көзгең ватык, Муса баба. Әмма кемеңдер көзгенең ватыкларын туплап, балавыз белән ябыштырып караган. Көзге түгәрәк булып калган, әмма түгәрәк булса да, бер бөтен була алмаган. Көзгегә баксаң, бер китеге чырайның бер өлешен икенче китеге бүтән җирен чагылдыра. Көзгене ватмаска иде. Ватылган икән, нәкъ шундый алырга кирәк иде. Кеше өенә кереп, хуҗаны сүгеп йөрү яхшы кеше эше түгел. Шулай да әмир Муса кунакның бу дөрфалыгына ашуланмады шикелле. «Дөрес», диде ул эчтән генә. «Дөрес әйтә бу Казан кешесе. Мин үләр алдыннан гына хакыйкатькә ирешкәнмен икән. Алга карап эш йөртмәгәнмен икән. Көзге дигән булып бу кардәш бөтен Нугай иле, алтын тәхетле дәүләтнең таралганлыгы хакында сөйли түгелме соң?» Китәргә кузгалгач, Мөхәммәдияр әйтте. «Муса баба, хәл даруы ясап бирсәм, эчәрсеңме?» «Юк», диде түрә. «Даруың ару булды. Син биргән бу дәваны Луқман пәйгамбәр үзе дә бирә алмас. Сайгылы баласын күрмичә, васыятнамәмне яздырмыйча, дөньялыктан мин китмәсмен әле». Муса казый ишек ягына кычкырды. Шәйх Мамай бәк белән диван би керде. «Языгыз. Баш очымда Ясинны менә бу дәрвиш укыр», диде түрә. Муса түрә янындагыларга дәрвишне сыйлап узатырга кушкан иде дә, Мөхәммәдияр ашчылар кыймылдаганчы, атчылар ияр күтәреп йөргәләгәнче, хан сарайдан чыгып юк булды. Тубырчык. Сунарчылар китеп, 2 тәүлек узгач булды бу мөгъҗизаи шәриф. Хан сарайдан чыккач, дәрвиш тар тыкрыкка атылды. Эз бутап йөри-йөри үзе буталып бетте. Урамнар буш, бөтен ирләр өйлә намазында, төшке шелләдән качып, баласы чагасы өйдә утыра.
Күшәдән күшәгә, күшә-күшә, көчек булып кайтып барганда, ул кара бистәнең туры урамына килеп чыкты. Үз алачыгына бер уг арасы калгач, дәрвиш сәерсенеп туктады. Сорнай уйныйлар иде. Янмас кыз Гайшә бикә көйен. Алачыкта уйныйлар. Кошчак улан уйный. Намаз вакытында сорнай тарткан бәндә ишанның бәддугасын ала. Ата-баба сәҗдәгә киткәндә, шәһри Казанда уйнап кара син, сорнай, бар. Нәселеңне корытырлар. Дала халкы алай ук үҗәт диндар түгел шул. Уйнаучыга сүз әйтүче булмас. Булар өчен гаҗәпсенмәде ул. Җиргә сеңгән, фәкыйрьлеге бердән-бер тәрәзәсеннән үк күренеп торган алачыкның капкасына башын төрткән иярле атны күргәч, дәрвишнең күңеленә шом иңде. Кем ул? Аларны әдәми затка санап, олы башын кеше итеп җир идәнле куышка кем узган? Бу гайре табигый хәл. Муса әмир аны эзләтеп берәр кешесен җибәргәндер дә, кошчак олан шул сарай кешесенә сорнай уйнап, күңелен ачарга тырышадыр. Кайдан белә ул дәрвишнең бу алачыкта торганын? Якын килгәч, дәрвиш егылып китә язды. Ул 3нче көн алар алачыгы турыннан уйнаклап узган Дилазар атын таныды. Я Хода, бу яман фалла баса. Дәрвишнең хәле китте. Муса әмир җибәргән кеше булса, ни әйтерең? Ә менә Дилазар мирзаның кошчак янына алачыкка килүе өчен сөенеп булмый әлбәттә. Өйдә сорнай уйнаучыдан башка кеше күренмәде. Дәрвиш эшкә керергә ашыкмады. Ул бермәл атка, дирбиягә багып торды. Айгыр ят бер кешенең текәп караганын сизеп булса кирәк, шымрайып колакларын торгызды. Би-би артка чигенде. Койрыгы белән селтәнеп алды, койрык куллары сызгырып һаваны кисте. Акай күзләре кырын-кырын дәрвишне күзәтте. Эчендә җен утырган бу айгыр янына барырлык түгел иде. Атны шикләндермәс өчен ул артка чигенде. Әйе, гаҗәеп мәһабәт тулпар иде бу. Тизгене каңгыратып бәйләнгән. Кәгел ялы кызлар толымыдай тара бүрелгән. Җигән тизгене алтын-көмеш тәңкәдән. Эшлиясенең айыллары да алтыннан. Зәңгеләре көмештән, ябынчасы алтын ука белән чигелгән. Ябынчаның сул як почмагында тамга да бар. Тамганың бер өлеше тыгыз матур чигелгән, өске өлеше буш җепле. Анысын соңрак, ашыгышрак чиккәннәр ахрысы. Тамганың өске катын юк дип хисапласаң, капка тамга килеп чыга. Капканың өске ягына терәп, тешләре өскә караган тарак тамга кушканнар. Шул рәвешле коңгыз тамга сыман сүрәт килеп чыккан. Бу ияр астына җәелгән эшмәк элек таргын милке булса да, яна өстенә терәп коңгыз тамга ясагач, хәзер Дилазарныкы икәнлеге аңлашыла. Айгыр чыгымлаудан туктады. Дәрвишнең явыз ниятле түгеллеген сизде ахрысы. Ул колакларын сорнай тавышы килгән якка, алачык тәрәзәсенә борды. Я, ни хикмәт, ат янмас кыз Гайшә бикә көен тыңлый иде. Дәрвиш сакланып кына ат яныннан ишек алдына узарга ниятләп капкага килде. Чынаяк хәтле дымлы кара ат күзендә кара кыш шәүләсен күреп, дәрвиш имәнеп китте. Ул җәһәт борылып күккә карады. Уг арасы биеклектә талпынмыйча гына кара кыш ошып йөри иде. Әстәгъфируллаһ, дип кенә әйтә алды ул һәм яна атка таба борылды. Ат кирфек какты, кара кыш шәүләсе юкка чыкты. Ул бусагына атлап кергәндә, кошчак уйнаудан туктады. Уен туктауга ук алачыкны җимердәй куәтле кешнәү тавышы яңгырады. Субханалла, диде кошчак. Атакаем, сине түрә үзе китерә килдеме? Кем аты ул анда? Синнән үзем сорамак идем, диде ата. Кунагыңмы бар? Кошчак тәрәзәгә ятты. Аның йөзенә курку катыш сәерсенү чыкты. Аннан ул тышка атылды. Җегет баягы атны да, бузык тамгалы келәмне дә таныды. Тыбырчык, диде кошчак. Ат яна кешнәде. Тыбырчык, дип улан ат яңагына битен куйды. Тыбырчыккай, синмени бу? Кылынтай кошчак ат башын кысып кышты. Ул тыйла алмыйча җылый башлады.
Тыбыршығым, малқайым, қылынқайым, қаян килдің син? Дип илаулы иде Кыршак. Ат та тыныч кына жылы иде. Үзе Кыршакка гына ишетелерлек итеп, колагына гына иркә сүзләр әйткәндәй, канәгать кешни. Атакаем! Дип Кыршак өйгә атылды. Атакай гынам, бу атамның миңа атаган тайы иде. Тыбыршыгым бит бу. Дәрвиш бөтенесен дә аңлаган иде инде. Капка төбендә Кыршак кушаматлы кылынтай уланның үз айгыры бейеп тора. Кыршакның күңеле тилерер дәрәҗәдә кузгалган иде. Атакай белә, Тыбыршыганың өчен ат кына түгел, атасының төсе дә, кайгысыз сабый чагының бер яткәре дә. Ләкин Дәрвиш куанмады. Тагын бер-ике көннән иң күбендә бер атнадан соң атның иясе табылачак. Тыбыршыкка атланган Кыршакның Дилазар белән очрашуын, ул очрашуның нинди вакыйгаларга китереп чыгарачагын ул белми. Әмма моның хәерлегә булмаячагын иртәгә дә кояш чыгачагы кебек ачык иде. Улым, диде Мөхәммәдияр, бу хакта һич ни әйтә күрмә. Ат минеке, диде угылан. Булса да әйтмә, диде ата. Хәзергә әйтмә, зинһар. Кыршак ризасыз гына вәгъдә биреп, Тыбыршыгы янына атылды. Ат, яшь хуҗасын көтеп кенә торгандай, аны кешнәп каршы алды. Җегет тизгенен шишеп, "Хуплә" диде дә, күз ачып йомган арада ияргә менеп тә утырды. Ул арада алачык капкасына туктаган мәһәбәт атны күреп калган күчәдә шагайлар берәмләп тә, күбәүләп тә сөйләнә-сөйләнә бу якка таба килә башладылар. Субханалла, астагфирулла, күз тимәсен дигән сүзләр бөтен күчәне тутырды. Кыршак атка тибенми, тизгенне кайырмый. Ат яшь хуҗасының теләген булай да аңлый кебек. Я бер урында биеп тора, я артка якларына туры баса. Кыршак үзәңгегә басып, ат муенын кочаклап, егылмый кала. Кунагың кем, Дәрвиш баба? Диләр агайлар. Дәрвиш баба капканың бу ягына чыгып, эшнең асылын аңлатты. Кем булсын? Диде ул. Ат үзе. Иясез килгән затлы дирбияле, нәселле Тыбыршыктан күзен ала алмыйча, шүлмәкче карт әйтте. Хәерлегә булсын. Амин. Диде һәм пышылдап дуга укып алды. Йола бар бу якта ысындайын. Бу атны ашатмаенча, эшертмәенчә, тизгенен каңтарып, юл чатына чыгарыш кирәк. Шаһитләр алдында озату зарури. Кире кайтса, диде Кыршак. Кире кайтса, ашатмаенча, эшертмәенчә яна юл чатына илтәсең, диде шүлмәкче баба. Тагын кайтса, тагын җитәкләп илтәсең. Инде дә кайтса, шуңарчы хуҗасы килеп дәгъва кылмаса, ат синеке. Мәчеттән кайтып баручы картлар да бу сүзне җипләде. Әгәр бу ат патшаныкы булса, диде Кыршак. Патшаныкы булмый хет, Алланыкы булсын, астагфирулла тәүбә, диде карт. 3 тапкырдан соң ат синеке. Кыршак дала кырыннан җилдер бәйләнеп килде дә, җәяүләнеп, тизгенен каңтарып, авызлык яныннан тотып, "Атакай, нишлим?" диде. "Картлар кушканча кылың", диде ата. Кыршак ярсып яна атны сөйде. "Үпкәләмә, Тыбыршык. Шулай куша бабалар. Син кайт, кире кайт. Күпме кусам да син кайт. Син кайтсын дип мин алачык түбәсенә менеп сорнай уйнармын. Син бит сорнай тавышын танып мин эзләп таптың. Тапкач, тагын табарсың. Әйдә!" Капка төбенә бик күп халык җыелды. "Һей, мөхтәрәм җәмәгать!" дип кычкырды Кыршак. "Мин, Хаҗи угылы Хаҗи Дәрвиш Атакай баласы Кыршак улан, капка төбенә килеп туктаган иясез атны ашатмый эшертмичә 7 юл чатына җитәкләп илтеп куям." "Бик хуп, бик күркәмеш", диштеләр кара бистә кешеләре. "Атаң анаңа иминлек бирсен Ходай. Кеше малы хәрәм булыр. Иясе килеп алсын. Ат йөреп, тияген таба ул. Китсен." Ат моңсу гына пышкырды да, хуҗасы ихтиярына ияреп, күчә буйлый китте. Юл чатына җиткәч, улан тизгенне шишеп сагалдырыкка бәйләде дә, атны чирәмгә җибәрде.
Ат үлән кыркый башлауга, тубырчык иярмәсен дип, кыршак артына борылып карамыйча, бистә ягына йөгерде. Ул әлсерәп алашыкка кайтып егылды. Кара бистәгә төн төште. Тубырчык кайтмады. Йокыга киткәндә кыршак улан кайтсын иде дип, Атакай дәрвиш кайтмасын иде, кайтагына күрмәсен иде дип теләк теләде. Иртәгәсен алар күчә кешеләре сөйләшкәнгә уянып киттеләр. «Эй, Атакай баба, атың кайткан, капкаңны аш!» дип кычкыралар иде алар. Кыршак уяныр-уянмас атылып күчәгә чыкты. Тубырчык шыннан да кайткан иде. Яшь хуҗасы ишек алдында күренүгә аргамак дәртле итеп кешнәде. «Тубырчыгым!» дип ул аны озак сөйде. Аннары Атакайның ни әйтерен дә көтмәстән, кыршак тизгенне авызлык яныннан ук тотып, тубырчыкны күчә буйлап алып китте. «Мөхтәрәм җәмәгать, капкама килгән атны икенче тапкыр юл чатына илтәм!» дип, ул 10 адым саен кычкыра барды. Ничә кат илтсә дә, ат иртән яна алар алашыгына кайтып туктый торган булды. 3нче тапкыр кайткач, мөхтәрәм җәмәгать алашык янына җыелып, бер авыздан: «Бу ат сезнеке, Ходай үзе биргән, алың, Атакай дәрвиш!» диде. «Хәзер син бу малны теләсә ни кыла аласың, җигеп йөр, җайдак чык, сабан так, теләсәң чалып аша!» Кыршак сөенеченнән җылый-җылый бистә гөләмәсенә рәхмәтләр укыды. Атакай дәрвиш кенә бу эшләргә катнашмады, шатланмады. Әллә нәрсә булды бу кыршакка. Төн төшүгә атны үзе ясаган аранга кертеп аркылыга арата сала да, алашыкка кирип ята. Ашамый, эчми, йоклый алмый, көн тууга тубырчык янына чыга. Шул чыгудан гел өйгә керми. Ат менеп каядыр китә. Нидер каравыл башында. Атымны урларлар, атның иясе табылыр да, яна ятим калырмын дип пышынадыр күрәсең. «Балакаем», диде Атакай дәрвиш көннәрдән бер көнне. «Әйдә, китик сарайчыктан. Атыңны хан сарай капкасына бәйлә дә, китик». «Атакаем», диде кыршак. «Урлап алган мал түгел, үз атым, үз байлыгым. Качып китәргә без угры түгел. Мин Дилазарны көтәм». Бу бала сүзе түгел, ир җегетнең тайпылмас карары иде. Атакай дәрвиш, язмыштан узмыш юк, ни булса шул булыр дип, кипкән яфраклар салып, тын гына чәй тәмләргә тотынды. Чәй эчкәндә икесе дә үз уйлары белән мәшгуль булды. Тубырчык түземсезләнеп кыршакны көтә иде. Зөңгегә басмыйча гына ияр җәясенә тотынып, кыршак ат менде дә далага китеп югалды. Атакай алачыктан чыкканда урам буш иде. Дәрвиш камыштан суккан чыптасын тотып, карт кашырны куа-куа далага китте. Бираздан кашырны үз иркендә утларга калдырып, дәрвиш кизәк белән тулы чыптасын күтәреп кайтыр юлга чыкты. Дала ягыннан ишетелгән тояк тавышларына борылып карагач, дәрвиш аңлады ки, сунарчылар кайта иде. Ул да булмады, ике нөкәр тупырдап шабып узды. Күп тә үтмәде, шаһзадәләр белән кунаклар килеп җитте. Дәрвиш аларга юл сапты. Әмма сунарчылар алайы аны узмыйча шып туктады. Дәрвиш чыптасын җиргә куеп, бил бөкте. Алайдан аерылып, бер мирза атын дәрвишкә таба борды. «Кизәкче баба», диде мирза. «Сарайчыкта ни хәбәрләр?» «Сарайчыкта бар да үз көенчә», диде кизәкче. «Ваккас угылы Муса әмир торып утырган ди». Алай башындагылар бер-беренә карашып алды. «Бәрәкалла, Алланың кодрәте киң» дигән сүзләр ишетелде. Атакай тагын әйтте. «Муса угылы Юсуф мирзаның хәләле сайгылы тулгаклап ята», ди. Шул чак алайдан тагын бер мирза аерылды. Мөхәммәдияр Юсуф мирзаны танып алды. «Дәрвиш баба», диде Юсуф мирза. «Кайтыр юлымда очраган беренче кеше син. Дөрес юраган әдәмгә үз кулым белән үз атымны һәдия итәмен. Әйт баба, минем хәләлем сайгылы дөньяга кем китерер? Угылмы, әллә кыз баламы?» «Хәләлең Казан бәге Мәхмүд хаҗи кызы сайгылы, син теләгәнне китерер», диде кизәкче. Алайдагылар да, Юсуф та бу юрауны хупладылар. «Юраганың юш килсә, вәгъдәмдә торырмын» дип,
Юсуф мирза кизәкче алдына 2 үрдәк ташлады. Бисмилла әйтеп аттым. Аш булсын. Тагын ни хәбәрең бар, диде әйдәүче яшь мирза. Айгилде нәселе Дилазар мирзаның шабыш аты югалган ди. Бу сүзләр алайдагыларга энә кадагандай тәэсир итте. Алайны ырайыра бер җайда галга чыкты. Бу Дилазар мирза иде. Нә ди ул? Беләм ул. Кайда минем алтыным? Дип, аты белән кизәкче янында әйләнеп йөри башлады. Алтын атың кара бистәдә. Атакай дәрвиш угылы кышчакта, диде кизәкче. Дилазар бер сөйнеп, бер үчлекле ашу белән. Урталай шабам мин ул бәндәгезне, дип кычкырды. Алар янына Исмәгыйль мирза төпелдәп килеп җитте. Ул, ат койрыгына тагыш кирәк, дип хөкем дә чыгарып өлгерде. Мөхтәрәм мирзалар, кунаклар, диде кизәкче. Ат иң кырый алашык капкасына Атакай дәрвиш йортына килеп туктаган иде. Ха-ха, дип кычкырды Исмәгыйль мирза. Йорт дисеңме? Ул нинди йорт булсын? Табут иш ул. Сабыр, диде Юсуф мирза. Сабыр, сөйләп бетерсен. Кизәкче узганда ниләр булганын бәян кылды. Карабистә аксакаллары йола буенча ат кыршакныкы булырга лазым дип әйтә. Нинди йола? Диде Дилазар мирза, бузарып. Угрылык бу. Мәхәллә казые бу эшләрдән хәбәрлеме? Диде Юсуф мирза. Үз күзләре белән күреп торды, диде кизәкче. Кем ул Атакай дәрвиш? Каян килгән кыршагы тагын? Бусын Исмәгыйль мирза әйтте. Һәм дөрес, диде Дилазар. Кеше малын минлекләргә кем хукук биргән? Алайдагылар Дилазар мирза сүзен хупладылар. Әйдәгез дәрвиш алашыгына, диде Исмәгыйль мирза. Карабистә алашыгында яшәүче Атакай дәрвиш мин ул, диде кизәкче. Дилазар мирза камчысы белән кизәнеп, "Мәлгун!" дип кычкырды. Юсуф мирза атын 2 арага кертте. Дилазар камчысы Юсуф мирзага тия язып, һаваны ярып үтте. "Сабыр!" диде Юсуф мирза. "Аның өчен хөкем бар, казый бар. Югалган атны иясенә үз иркеңнән кайтарырга син әзерме, Атакай дәрвиш?" "Миннән генә торса икән", диде кизәкче. "Мәхәллә бар, улым кыршак бар, алар бер сүздә." "Бәс", дип Юсуф мирза камчысын өскә сузды. "Бу хөкем аша гына хәл кылынырга лазым. Кузгал!" дип ул камчысын төшерде. Сунарчылар алайы бистәгә таба юыртып китте. Кизәкче яныннан Исмәгыйль белән Дилазар мирзалар сүгенеп, яна буздылар. "Тыкмыңны ырайым", диде Исмәгыйль. "Хөкемдә атны үзең бирмәсәң, алашыгың көл булып күккә шар, мәймүн балаң бугазланган булыр." Бу янау Дилазар мирзаныкы иде. Дилазар атының туягы шәшкән кизәкләрне җыеп, Атакай дәрвиш. "Ут салырга да, тыкым бугазларга да сез маһир", дип сукрана-сукрана Карабистәгә юл алды. Йола. Ике тәүлек буе яулап кусалар да, кыршак угыланны тота алмадылар. Тыбыршыкка җитеп кара, Карабистәгә алашыкка сак куелды. Әмма кыршак кунарга кайтмады. Карабистәгә ул кайтмаячак та иде. Тик бер тотылмаса, ул барыбер бер тотылачак. Исмәгыйль, Дилазар мирзалар аны 4 яктан камап алмакчылар икән. Яланда тотсалар, кыршакны һичшиксез үтерәчәкләр. Мөхәммәдияр төн уртасында далага чыгып сорнай уйнарга булды. Икенче каравыл алышынгач, ул карт кашырын ярләп бистәдән чыкты. Айдалага чыккач, көй башлады. Янмас кыз Гайшәбикә моңы китте дала буйлый. Су буена төшсә, бу тавыш су буйлатып еракларга барып ирешә. Бу тавышны камыш, кылган алса, дулкын булып
алысларга илтеп җиткезә. Камыш кылганнардан алып, урман, агаштан агачка тапшыра, ары илтә. Мөхәммәдияр уйный башлауга, сорнай тавышын күп ишеткән сорнайчылар иле Нугай йорт сискәнеп уянды. Кемдер сорнай уйный? Кем уйный? Кайда уйный? Мине генә уяткандыр бу сорнай тавышы дип уйлады һәркем. Хакында берәү дә йокламый иде. Ике адәмгә сорнай аеруча тәэсир итте. Айдала уртасындагы иске кое янында качып ятучы Кыршакка вә хаста түрә Мусага. Бу көйнең, бу моңның ни бәян икәнлеген алар икәү генә аңлый иде. Сорнай тавышын ишеткәч, пышкыра-пышкыра утлап йөргән тубырчык кинәт башын күтәрде. Алгы аяклары белән җиргә тибеп, арт аякларына басты. Күкрәк тавышы белән кешнәде дә яшь хуҗасына ташландык кыйга таба ыргылды. Кыршак аты туктап тормастан сикереп атланды. Атай чакыра, дип уйлады улан. Алар берсе карт кашырга, икенчесе мәһәбәт чабышкыйга атланган ата белән бала караңгы айдалада очраштылар. Бистәгә кайт улым, хөкем каршына, диде ата. Юк атакаем, диде Кыршак, мин сарайчыкка тубырчыкта кайтмыйм. Үземне ихтиярлары яргуласыннар. Атны үз кулым белән бирмәсмен. Атакай дәрвиш аны көчкә күндерде. Әмма Кыршак тизгенне авызлык төбеннән үк кисеп ияргә такты. Өзәңгеләрне түшлеккә беркетте. Менә шулай иткәч, тубырчыккаем, сине куып тота алмаслар. Син калып тор, тубырчык. Мин сине үзем чакырырмын, диде дә үзе җәяү генә кашыр белән янәшә атлап китте. Таң аткач, Атакай дәрвиш белән угылы Кыршак Карабистә мәхәлләсенең казыена киттеләр. Капкадан чыгу белән аларны шымчылар тотып алды. «Җәмәгать!» дип кычкырды дәрвиш. «Мөхтәрәм җәмәгать! Сез шаһид!» Алдан ук сөйләшеп куйганнар менә. Бер мизгелдә күчә кара халык белән тулды. Ул арада мәхәллә казые да килеп җитте. Аңынчы Исмәгыйль Дилазар мирзаларның шымчылары бичараларның кулына бугау салып өлгергән иде инде. Күчә халкы галәмәт каты шаулашып, кистән, гөрзи айкап, шымчыларны як-якка бәргәләп, тоткыннарны ычкындырды. Шымчылар атларына атланыр-атланмас пыраннашып шабып киттеләр. Кашулары идеме аларның, әләкләргә түрәләре янына ашкынулары идеме, ни булса да, бу эшне яхшыга юрап булмый иде. «Бирмибез!» дип кычкырды агайлар. «Йола буенча алар гаепсез!» Шуннан да бераздан Карабистә мәйданына бик күп кораллы яугирләр бәреп кирде. Алар башында Исмәгыйль мирза белән Дилазар мирза чабалана иде. Яугирләр үкшәләре белән атларының корсагына дөп-дөп тибеп, шатыр-шатыр тизген тартып, атларының башын әле бер, әле икенче якка кайыралар. Бишара хайваннар нишләргә белмиләр. Я бер урында бөтерлеп алалар, я ыргылып, күкрәкләре белән халыкны ырып-йырып йөри башлыйлар. Китә кычкырыш, китә сүгенү, ул да булмый, камчы чыжлаган тавышка атларның ярсып кешнәве кушыла. «Җинаятчыларны бирегез!» дип кычкырды Исмәгыйль мирза. «Юкса, угрыларны кашырганыгыз өчен сыртыгызга 100 камчы суктырачакмын!» Мәйдан мөнбәрендә Шүлмәкче баба башы күренде. «Мөхтәрәм җәмәгать!» диде ул. «Муса угылы Исмәгыйль мирза вә дәхи хөрмәтле сарайчык кунагы Айгилде тукымы Дилазар мирза!» Мәйдан тынычлана төште, атлар да бер урында таптана башлады. «Бу Карабистәдә мөселманнар яши шөкер. Ни булса да сез түрәләр, без кара халык. Эшне исламча йөртергә, гадел хөкем чыгарырга тиешбез. Әмма бу кабилә, бу ыруның искедән килгән бер йоласын һәркем, түрәме ул, кунакмы ул, белергә, ихтирам итәргә тиеш. Кыршак улан намуслы адәм баласы. Иясез атны 3 тапкыр юл шатына чыгарды. Һәммәбез шаһид иш. Һәммәбез дә!» дип үкерде мәйдан. «Казыебыз мөхтәрәм Үтәш мулла да моны раслар». «Иншаллах», диде Үтәш казый. «Йола бозылмады. Хуҗасы ерак сунарда иде. Вакытында кайтып җитмәү сәбәпле», дип Исмәгыйль мирза сүз башлаган иде дә, аңа сөйләргә юл куймадылар.
Халык Атакай дәрвиш белән кыршакны уртага алып, ярсыган мирзаларны, нөкәрләрне, шымчыларны аларга якын җибәрмәде. Карабистә халкы гөрзи, тәпәш, ян пычакларын баш очына алгач, мирзаларның кикриге шиңде. Шул чак күчә уртасындагы тар тыкрык буйлап шапкын килгәне күренде. «Мөхтәрәм мирзаларга Муса түрә ярлыгы!» дип, шапкын йомырлап төрелгән кәгазьне Исмәгыйль мирзага сузды. Исмәгыйль мирза кәгазьне сүтеп күз йөртеп чыкты да, бик ризасыз кыяфәттә нөкәрләренә: «Китәбез!» диде. Кыска мылтык. Әмир Муса төн уртасы булса да йокламый иде. 97 ел гомерендә йоклый-йоклый туйгандыр инде. Ул Мәхмүд Хаҗи угылы остаз шагыйрь Мөхәммәдияр белән күрешеп сөйләшкәннән соң савыгып киткәндәй булды. Идегәй баба тугрысындагы дастан аны тетрәндерде, терелтеп җибәрде бугай. Хакыйкый вакыйгаларның бөек шигырь җыруга әверелүенә ул таң хәйран калып шашкан иде. Безнең дә үз Гөлстаныбыз булды, үзебездә дә бар шаһнамә, дип пышылдады хаста түрә. Васыятнамәне акрын күчерәләр хаттаттылар. Диванби аңгыра куй, нигә шулай әкрен кыймылдый? Васыятнамәгә мөһер басып, алтын тамга куеп өлгермәсен дип шулай сузамы каһәр? Шулай ята торгач, ул йокы белән өн арасында эленеп калды. Бәлки, яшәү белән үлем арасындадыр. Кем белә, әмма аңа рәхәт иде. Гүя ул зур бөркет тырнагыннан ышкынып, төпсез бушлыкка аша. Төпсез бушлыктан сорнай авазы ишетелгәндәй була. Ул тирәнгәрәк шумган саен сорнай тавышы көчәя бара. Әйе, ул абачык итеп янмас кыз көен ишетә. Кайда? Кем уйный? Астан, өстән, ян яклардан килә бу моң. Бөтен җиһан шушы илаһи моңнан торасыман. Кеше түгел, табигать үзе уйный аны. Мөхит уйный. Үлем шаукымы кергәч, колак әллә шулай юк тавышны да ишетәме? Бәлки, әҗәл шулай киләдер ул. Сырнай кинәт туктады. Хаста түрә сүзсез генә кычкырды. Аның тавышы көчле иде. Тавыш җиленнән баш очындагы сыңар шәмшыра ялкыны җилпенеп куйды. «А!» дип икенче кычкыруга йокыга түнгән Шәйх Мамай бәк сикереп торды. Алгы бүлмәдәгеләр дә тиз, ләкин тавышсыз тынсыз гына эчкәригә уздылар. «Атакай!» диде Шәйх Мамай. «Ут!» диде түрә. «Ут? Нинди ут?» дип сорады бәк. «Якты ут, кызыл ут, тагын нинди ут була? Шундый ут янсын янымда!» Сарай агалары мәгънәле карашып, «Саташа!» дип пышылдашты. «Сарайымда шушы кадәрдә саташканнар тулып ята дип һич башыма салмаган идем», диде түрә аермачык итеп. «Әйткәнемне аңлар дәрәҗәдә түгелме әллә сез? Эчкәридә ут кабызыгыз, якты кирәк миңа, чырак кирәк, шәм кирәк, күпме бар, һәммәсен ягыгыз!» Шунда гына сарай биләре хаста түрәнең акылында икәнлеген аңлап алдылар. «Җәт булыгыз!» дип кычкырды түрә. Сарай биләр шәмдәлләргә шәм утыртып, чырагларга май тамызып, эчкәрине ялт иттерделәр. «Бүген иртәгә үләсе түрәгездән кызганмагыз, асма шәмнәрне дә кабызыгыз!» диде түрә. Айрым тантаналарда, илгә илчеләр килгән чакларда, бәбәй туе, сөннәт туе яки сөекле якынның улуг сөенече булган көннәрдә генә яндыра торган 500 шәмле кәндилне түшәмнән төшереп, 500 янулы шәм утыртып, янә түшәмгә күтәреп куйдылар. «Диванби!» диде Муса әмир. «Фәкирегез, монда тәкъсир!» дип Диванби түрә катына килде. «Буйрыгыз!» «Васыятнамә 3 нөсхәдә әзерме?» дип Муса түрә ятагында турып утырды. Аның көр тавышын, тәләпшән буйрыкларын ишеткәч, сарай биләр эченә шым төште. Сәламәтләнә калса, дер селкетәчәк бит бу бөтен сарайны.
Акшамга әзер була, солтаным, диде Диван би. Сиңа 2 сәгать вакыт. Өйләгә васыятнамә миндә булсын. Бөтен бакчаларны, мәдрәсә шәкертләрен, муллаларны җый. Әмерем үтәлмәсә, Диван би, 1-2 көн миннән алда китәрсең теге дөньяга. Бар! Муса казый тәбәнәк урын өстендәге ком сагатын әйләндереп куйды. Ком вакыт ага башлады. Шейх Мамай бәк, диде түрә. Баш иелгән, атакай, диде угылан. Нинди гауга, нинди тәмсезлек булган дидең син сунарда? Шейх Мамай сунар уртасында Исмәгыйльнең жан дусты Дилазар атлы Үзҗәйләү мирзасының дөнья бәһәсе аты югалганын, ул атның фәкыйрь капкага баш төрткәнен һәм Карабистә юласы турында тәфсилләп сөйләп бирде. Нәнкир мирза белән Мөнкир мирза янына китәргә миңа иртәрәк икән әле, Мамай балам. Муса казый эшен азагынача башкарып китсен. Хаста әмир аяк үрә басты. Иртәгә өйләдән соң яргу була. Әйт, сөрән салсыннар. Алтын таш мәйданында Муса казый вәгазь тота диң. Мондый хәбәр таралгач, бөтен хан сарай ду купты. Инде үлде дигән карт түрәнең буйрыкдар булып, каты әмер бирүеннән куркып, бөтен сарай халкы сүзсез генә эшкә тотынды. Аш осталары бәйрәмгә әзерләнгәндәй, мул табын өчен әүкәт, тәгам хәстәрен күрә башлады. Яңа гына өлгергән кымыз кайтарырга дип, тулымчылар урта җәйләүгә китте. Бакчадарны чакыртып, кавын карбыз, хөрмә йөзем, җиләк җимеш хәстәрләргә куштылар. Бистә ясап урнашкан илчеләр кунакларга кәрван-сарайдагы ру башлыкларына күргәзмә хөкемгә чакырып, дәгъвәтнамәләр җибәртелде. Дилазар айгырын үзләштергән карт белән аның улын хөкемгә җинаятьче итеп түгел, мөхтәбәр адәм сыйфатында алып килергә тиеш булдылар. Өйләгә хәтле олы базарда үзенә күрә җәрминкә башланды. Чин Кытайдан килгән кәрваннар ефәк, гөреш, борыш, сабыйларга әкәмәт уенчыклар сата. Болгар Казан базар кәннәре көлтә-көлтә итеп җифар, кондыз, сусар, кеш, самур тиреләрен элеп куйган. Мәскәү тикле Мәскәүдән килгән урыс сатучылары агач табак савыт, кайры туннар белән сәүдә кыла. Ат базары кайнап тора. Айгырлар шини-шини тешләшә талаша. Бер юлы дистәләгән ат кешнәп җибәрүгә, дала кала дер селкенә. Сатучыларның, арадашчыларның сөйләгән сүзен тыңлап торсаң, мөлкәтеңнән авызыңны ачып калырсың, валлаһи. Ул сүз уйнату, ул әйтем, ул рубагыйлар әйтешү дисеңме? Исең китмәле. Уен әсбаплары, каманша, думбра, кубыз, курай, сыбызгы базарына керсәң, билләһи, шукрак калырсың. Кыскасы, бөтен базар сызгырта, уйный, көлә, шаяра, гөжли иде. Янәшәдә генә тагын бер базар бар. Монда салмаклык хаким. Монда ыгы-зыгы юк. Җырлаучылар, бәетчеләр, манасчылар, шишәннәр урыны бу. Бирдә сәгатьләр буе тын алмыйча дастаннар тыңлыйлар. Кыйссаи Юсуфны көйләп укыйлар. Икенче тыныч урын китап шатырлары урнашкан базар. Монда мөхтәбәр муллалар, салмак шәкертләр, хаттатлар, шагыйрьләр тыныч кына китап актара. Һәр кем үзенә кирәк язмаларны эзли. Ир-җегетләр, үсмерләр корал базарында кайнаша. Әнә ук җәярәте. Жаның ниндиен тели? Ерак ата торган сәрпи уклы куш җәя санайнымы? Кирешен тарттырырга гайрәтең җитсә, мәрхәбә, алда кит. Күшәләрдә, сарай йорт эчендә сугышканда якынга атар өчен ай җәя кирәкме? Рәхим ит. Таш башаклы ук кирәкме сиңа, әллә тимер башлысымы? Күңелеңә хуш килгәнен сайлагына. Бөркетнең койрык каурые куйган мәргән угы телисеңме? Анысы да бар. Әллә 2 аягыда үткер фарсы пычагы әҗем хәнҗәрле буласың киләме? 2 тиен бер акча, ал. 2 тиен янына бер алтын да кушсаң, әҗем хәнҗәр синеке. Кынысына карап исең китәр. Сәхтиян күнгә бизәк чигелгән. Менә монда урыс базарчылары ут шагар белән сәүдә итә. Озын мылтык, кыска көпшәле мылтык табанча, кургаш шыбын, бары да бар биредә. Сатучы урысларның берсе кеше йөрми торган яктарак әдәмгә охшаш такта карашкыны җиргә кагып куйган да кыска мылтыктан шул карашкыга ата. Мылтык шартлаган саен халык ах итә. Оста ата мәлгун. Гаҗәп матур эшләнгән мылтыклары.
Кодаклары, быжыралары алтын көмештән, агач түтәләренә бака кашыгы китекләре батырылган. Икенче сатучы урыс Исмәгыйль мирзаны табанчадан атарга өйрәтә. Исмәгыйльнең авызы ерык. Өйрәтүче урыс шыбын белән дары тиеп Исмәгыйль мирзага бирде. Үзе Исмәгыйль мирзаның артына күчте. Исмәгыйль мирза ашыкмыйча гына кыска мылтыкның шакмасын киерде. Бер күзен кысып, кыска көпшәсен карашкыга борды. Аскы иренен тешләп, ул бик озак түзәде. Ниһаять, мылтык шартлады. Ядрә карашкының күкрәк турысына тигән иде. «Алам!» диде Исмәгыйль мирза. Китте сатулашу. Исмәгыйль табанчаны 5 колынга килешеп, Дилазарга ымлады. Янәсе, син дә ал, яхшымы ал? Дилазарның да беренче атуы ук нәтиҗәле булды. Ул кыска мылтыкны көмеш акчага килешмәкче иде дә, сатучылар яман каршы торды. Алар ватасындыра: "Юк, юк, князь Мурза, безгә алтын кирәк ярамый, безгә Мәскәүгә ат кирәк, ат, 5 тай", диештеләр. Таюк булмаса да, биядән айырылган 5 колынга ризалаштылар. Мирзаларның икесе дә канәгать иде. Җәйләү тулы җылкы була торып, 5 колын алар өчен малмыни. Икесенең дә күңеле кытыкланды. Карашкыга ату әйбәт. Менә җанлы шәүләгә атып карыйсы иде. Ничек бәрә икән бу урыс мылтыгы? Юри генә эләгешеп, сыныкка сылтау табып, атып үтерәсе иде берәрсен. Мылтык көпшәсе кычыта башлаган кебек тоелды аларга. Мылтыкның көпшәсе дә бер җирдә кычытмый, ә менә 2 яшь мирзаның куллары кычыта, анысы хак иде. Алар базардан чыктылар. "Яргылашта мин җиңәм", диде Дилазар. "Хаклык миндә." "Дөрес", диде Исмәгыйль. "Мин дә синең якта. Хөкемнән соң теге йолкышларның икесен дә кораллы ярышка чакырабыз. Корал сайлаш безнең хукук. Менә шунда сынап карарбыз мылтыкларны. Бетте китте вә сәлам." "Мырзалар, мырзалар!" дигән тавышка борылып карасалар, алар артыннан бер чит ят кеше килә икән. Бу мылтык утшагар сатучы урыс сәүдәгәренең йомышчысы иде бугай. "Ни йомыш?" диде Исмәгыйль мирза. "Кичерсәгез икән, мырзалар", дип тынына кабына әйтте йомышчы. "Сез дары, ядрә, тагын тия торганны." "Сыкымы?" диде Исмәгыйль мирза. "Ие, сыкыны оныткансыз", дип йомышчы 2 мирзага 2 янчык тоттырды. "Сезнең кул еңел булды. Мылтык алалар, ат бирәләр. Хуҗабыз куванды, сезгә язу бирде." Исмәгыйль мирза язуны укыгач, Дилазар ахирәтенә күз кысты да йомышчыга әйтте. "Хуҗаңа әйт, ул киткәнче булырбыз", диде. "Яратам Мәскәү тимерен", диде Исмәгыйль мирза йомышчы киткәч. "Ул көрәк сакаллы, тубал чәчле кафирләрне савып яшәп була ахирәт. Алар юмарт, сәүдәдә дә вакланмыйлар. Сиңа да киңәш итәм. Мәскәүне сау син." Кыршак улан. Яргулаш башланасын белдереп, кәрнайлар, быргылар шалдылар, барабаннар кактылар, дөм-дөмбаклар суктырып, урамнар буйлатып, сүрән салып йөрделәр. Бираздан соң өйлә намазы укылгач, шәйләп алгач, халык Алтын таш мәйданына җыйнала башлады. Имеш-мимеш кенә булмаган икән, үлем түшәгенә яткан Нугай әмире Муса казый аякланып Яргулаш мәйданына килде. Өсте капылы күтәртмә тәхетенә утырды. Бер дә Аллаһ хузурына барырга җыенган кешегә охшамаган үзе. Шактый җигәрле күренәле карт баба. Аның ян якларында угыллары, киленнәре, оныклары вә сарай агалары урынлашкан. Кунаклар түрәнең уң кул ягында. Тәхеттән чак кына астарак бакшылар тезелешеп утырган, һәр берсе аякларын шалыштырып келәмгә җайлашкан.
Тез üstlәрендә рәмел такталары, кәгазь, муеннарына ефәк бау белән кара савытлар асканнар, садак кебек савытларда учма-учма каурый, камыш каләмнәр. Диван би тыз-быз чабып, бакчыларга кыска-кыска буйрыклар бирә. Муса түрәнең иң сөекле угылы Юсуф Мирза атасының янәшәсендә басып тора. Ул көр, ачык аваз белән әйтте ки: "Мөхтәрәм кунаклар, кардәшләр! Нугай йортының атаклы бәкләре, мәшһүр мирзалары, угланнары, барча алыс биләр вә дәхи каладашлар, барча гавам! Борынгы атабыз Вәккәс угылы Әмир Муса казый яргулаш мәҗлесен башлаячагын игълан итә." Диванби бакчыларга нидер әйтте, иң кырыйдагы ике бакчы каләмнәрен сызгырта-сызгырта яза башлады. Юсуф Мирза дәвам итә: "Мөхтәбәр мәйдан халкы! Бөек хөкемдар Муса казый җәнапларына ике гариза бар. Беренчесе кунагыбыз Өске җәйләү хакиме Дилазар Мирзадан." Юсуф Мирза атасының колагына иелеп нидер пышылдады. Муса казый угылына нидер әйтте. "Әйе", диде Юсуф Мирза. "Гызырыңны үз авызыңнан ирештер, Дилазар Мирза." Дәгъвачы Мирза урыныннан калыкты. Мәйдан уртасына таба бер-ике адым атлагач, эшнең асылын аңлата башлады. "Алтын тыяк минем горурлыгым, Муса казый. Гадел хөкемеңне көтәм. Вә бу каракларга каты җәзаңны бир, түрәм", дип Дилазар Мирза урынына утырды. "Икенче гызыр", диде Юсуф Мирза. "Карабистә халкы исеменнән мәхәллә казые Үтәшби имзасы илә язылган. Үз телең берлә аңлат", диде Юсуф Мирза. Карабистә казые Үтәшби айгырның Дилазар Мирзага түгел, юла буенча Кырша гыланга тиешлеген әйтте. Мәйдан уртасына Атакай Дәрвиш белән Кырша гыланны чыгардылар. "Без кара гугры түгел", диде Дәрвиш. "Ат минеке, ул минем үз милкем", диде Кышшак. "Алтын тыяк минем мал", дип кычкырды Дилазар Мирза. Муса казый карышкысын югары күтәрде. Бу мәгънәсез ызгышны туктатыгыз дигән сүз иде. Түрә кулындагы карышкы таяк фил сөягеннән, алтын балдаклар кигертеп эшләнгән иде. Аппак сөяк, сум алтын бөҗралар кояш кебек балкыш бирә. Ул нурлардан бәхәсчеләрнең күзе чагылды. Алар карышкыны күргәч шым булдылар. "Ат кайда? Нигә мәйданда бәхәснең сәбәпчесе юк?" диде Муса казый. Аның бу сүзләрен Юсуф Мирза берничә тапкыр кабатлап кычкырды. "Атны ошбу караклар яшереп куйган", дип кычкырды Дилазар. "Яшермәгән", диде Кышшак. "Ат айдалада, иректә утлап йөри." Казый атны хөкем каршына мәйданга алып килергә боерды. Кышшак билбавыннан мөгез сырнайын алып, җитез хәбәр көен кычкырта башлады. 3 тапкыр бер үк хәбәрне кычкырткач, үсмер дала ягына ишарәләп колак салды. Янәсе, барыгыз да тыңлагыз. Иракта ат кешнәгән аваз ишетелгән сыман булды. Мәйдан итте. Әллә Кыршакның бик маһир сырнай кычкыртканына, әллә сырнайга җавап итеп ат кешнәгәнгә сокланды халык. Белмәссең. Кыршак янә җитез хәбәр кычкыртты. Кешнәү ачыграк ишетелде. Бираздан мәйдан халкы бер авыздан "Тояк тавышлары ишетелә, тояк тавышлары ишетелә", диде. Күп тә узмады, чынлап та аерым-ачык булып тояк тавышлары ишетелә башлады. Ажгырып килгән җен айгырын күргәч, әдәмнәр юл сабып тыкрык ясадылар. Тубырчык шул тыкрык буйлатып, томырылып, мәйданга килеп керде. "Алтын тыяккай!" дип кычкырды Дилазар. "Тубырчык, тубырчык!" диде Кышшак. Жан фәрманга чабып килгән аргамак Кыршакка күкрәге белән китереп бәрдеме дигәндә, кинәт арт аякларын җиргә терәп аягүрә басты да, башта нечкәрәк итеп, азакка таба куәтле күкрәк гөрелтесе белән дәртле итеп, йөрәк яргыч итеп кешнәп җибәрде. Кыршак тубырчыкның алгы аяклары җиргә төшкәнче үк ияргә менеп кунган иде инде. Мәйдандагылар яргулау җыенында икәнен онытып, "Машалла!" дип кычкыра башлады. Кыршак мәйданны бер кат әйләнеп чыкты, аннары Муса казый алдына килеп, атын тезләндерде. Үзе җәһәт кенә сикереп төшеп, хөкемдарларга баш иде.
Тамашачылар ат кәмитендәге кебек яна «Хурра, мең яшә!» дип кычкыра башладылар. Исмәгыйль Мирза баядан бирле аскы иренен тешләп, мәйдандагы галәмәтләрне күзәтә иде. Тубырчык тезеннән калыккач та ул Дилазарның бөеренә төртеп куйды. Янәсе бар, атыңны тизгененнән ал. Дилазар тубырчыкка таба йөгергәндә, Муса казый яна карышкысын күтәрде. «Икегез дә ат яныннан китегез», диде түрә. Дилазар Мирза теләр-теләмәс кенә, кышчак бик риза булып, икесе ике якка китеп басты. Казый: «Изге йола, борынгы бабалар тоткан гадәт», дип башлаган иде, мәйдан кырыена төшеп, Исмәгыйль Мирза атасын бүлдерде. «Карабистә йолалары бөтен илгә йөрми, атакай казый. Карабистәдә анда маңгыттан азган шала татарлар гына тора. Дилазар Мирза өске як җәйләүнеке. Анда маңгыт йоласы тотылмый». Мәйдандагылар икегә бүленде. Исмәгыйль Мирза сүзе йола яклыларны каушатты. Ни әйтсәң дә, аның да сүзләрендә дөреслек бар кебек иде. Муса казый якындагылары белән сөйләшеп алды. Мәйдандагылар да үзара бәхәсләшә, гүли башлады. Шул чак моңарчы дәшми торган дәрвиш хөкемдарга якынрак килә төшеп, тез йөгенеп сүз сорады. Муса түрә: «Мөхәммәд яр», дип әйтмәкче иде, дәрвиш алдан өлгерде. «Мин, атакай, дәрвиш булам», дип аяк үрә басты. «Хөкемдарыбыз Муса казый, бу катлаулы мәсьәләне шишүне Алла кушып, тулпарның үзенә тапшырыйк». Мирзалар бер-берсенә карашып алдылар, аннан казыйга нидер әйттеләр. «Ничек?» диде Юсуф Мирза аптырап. Дәрвиш агай мәйдан уртасында хуҗасыз таптанып торучы тубырчыкны йөгәненнән алып, инанычлы көр тавыш белән: «Нугай йортының гадел хөкемдарлары, мөхтәрәм гөләмә, Дилазар Мирза әйткәнчә, бу атның исеме алтын тояк түгел. Атның үз исеме шын хуҗасы кушкан исеме бар. Ул тубырчык дип атала. Бу ат ни өчен Сырнай чакыруына килде? Ни өчен Дилазарга түгел? Кыршак каршысына килеп туктады. Хәзер аңлатырмын». Дәрвиш атны кыршакка тапшырды, тегесе тубырчыкны Муса казый алдына туктатты. «Карагыз», диде дәрвиш тантана белән. «Атның затлы ябынчасында тамга бар. Кыңгыз тамга. Әмма яхшылап баксагыз, хөрмәтле хөкемдарыбыз, күрерсез, ябынча ике төрле ука белән чигелгән. Капка тамганы бузып, кыңгыз тамга ясалган. Кыңгыз тамга Дилазар Мирзаныкы. Капка тамга Таргын Мирзаныкы булыр». Дилазар Мирза янындагылар: «Ялган! Ялган!» дип кычкырыштылар. Казыйның карышкысы яна һаваны айкый башлады. «Сөйләп бетерсен!» диде Юсуф Мирза. «Тәфсилчеләр, дәрвиш әйткәннәрне тикшереп теркәп барыгыз». Атакай дәрвиш яна сүз алды. «Тирлектәге зур тамганы кыңгызга үзгәрткәннәр, түрәм. Әмма Дирбиядәге алтын тәңкәләргә кагылмаганнар. Чөнки алар ерактан күренми. Эшлия җөгәнне карагыз. Анда капка тамгалы тәңкәләр генә икәнен күрерсез». Мәйдан халкының ни сөйләшкәнен аңлавы кыен иде. Туташ гүләү аша Атакай дәрвишнең көр тавышы ишетелде. «Бөек яргулаш сахабәләре, мин сезгә әйтәмен ки, бу ат Дилазар Мирзаны кыймәс. Бу ат Таргын Мирза угылы Кылынтай улынныкы торыр. Әстәгъфирулла, бәрәкалла, машалла. Таргын нәселе янгында бетте бит. Аның тукымы түгел, кыллары да калмады». Кебек тәгъбирләр берсе өстенә берсе өелде. Исмәгыйль Дилазар Мирзалар ягыннан: «Бөхтан! Яла! Зиндан!» кебек сүзләр ишетелде. Тәфсилчеләр атның дирбиясен, тәңкәләрдәге тамгаларны, ябынчасын җентекләп, уч төбе чаклы зәррәбин пыяла белән зурайтып карагач, казыйга: «Хак хөкемдар», диделәр. «Тәңкәләрдә капка тамга, хак, баштагы капка тамга соңра башка төрле ука белән кыңгыз тамгага үзгәртелмештер». Карышкы таяк мәйданны тынычландыргач, түрә әйтте: «Дәрвиш, бу җегетне кем дип белик?» диде. «Мин Таргын Мирза угылы Кылынтай торырмын», диде кышчак. «Бусы
атам урынына калган кешем булыр, дип ул дәрвишкә ишарәләде. Мәгълүмдер ки, таргыннар куәтле давылда чыккан янгында һәлак булды, диде Юсуф мирза. Аның сүзен Муса казый дәвам итте. Нинди шаһадәтнамәң бар, олан? Мөхтәрәм хөкемдарлар, диде кызчак. 921 санада әүвәлге раббапта гына түгел, бөтен җәйдә янгын чыгарырлык давыл һич булмады далабызда. Шик юк, диде дәрвиш. Җәйләүдәге бөтен тирмәләргә үрт сибелгән, кеше кулы берлән сибелгән. Кашып чыкканнар яна утка атылган, бөтен мөлкәт янган, җылкылар, мал-туар гына исән калган. Аларның теле юк шул. Алар һәммәсе дә Дилазар көтүенә кушылган. Бу сабый карт аталык берлән карт кашыры илә әрәмәдә кашып калган. Дәлил, диде казый. Кызчак улан билбавын шишеп, тез йөгенеп, кынысы ние белән хәнҗәрен казыйга сузды. Казый хәнҗәрне тәфсилчеләргә бирде. Зәррәбин пыяла белән берсе кынысын, икенчесе хәнҗәрне карап, тәфсилчеләр әйтте ки, саф булат, диделәр. Капка тамгасы. Сөяк сапта язуы бар. Кайнишым Таргын угылы Кылынтай уланга К.М. диелгән. Каран мирза, диде кызчак. Янгында һәлак булган җизнәм Каран мирза дигән сүз. Муса казый карышкысын булгамаса да, мәйдан тынып калды. Исмәгыйль мирза белән Дилазар мирза да шәбәләнүдән туктады. Казый колагына як-яктан хөкемдарлар иелде. Нидер әйттеләр дә яна үз урыннарына бастылар. Муса казый уң кулы белән карышкысын әйләндереп, сулы белән тәсбихын шутлап утыра калды. Бәс, диде ул бераз утырганнан соң. Бу улан Таргынның бердән-бер исән калган тукымы икән. Муса түрә уйга калды. Карымта йоласы үч алырга куша. Мәйдан кан көтә. Үсмер белән азау ярган мәлгун Дилазарның бергә-бер сугышканын көтә халык. Дилазар бу сугышта үлсә дә тукымы кырмас. 6 баласы бар. Үсмер үлсә бетә тукым. Затлы тукым кырый. Карымтага разыйым юк, диде казый. Мәйдан гүрелдәп кабынды. Төрле яктан "Йола!" дип кычкырдылар. Кайсы берәүләр "Кылынтай кыз хатын түгелдер бит!" дип үсмерне кытырталар. Кызчак ишарә белән сүз сорады. "Борынгы бабабыз Идегәй Баһадир рухына!" дип кычкырды ул. "Идегәй рухына яргулаң мине түрәм. Карымтаны мин онытырмын. Дилазар нәселенә үч сакламам. Әмма Мөхтәбәр мирзалар, гөләмә, мөхтәрәм җәмәгать, мин беренче вә соңгы тапкыр Дилазар мирза белән бергә-бер үлем ярышы узмасам, ата-бабам рухы рәнҗер." Кызчак ярсып йөгереп килеп тәхет алдына тезенә төште. Маңгае белән Муса казыйның итек йөзенә орынды. "Беренче һәм соңгы ярыш, түрәм", дип пышылдады ул. "Бүген хәл ителсен. Юкса карымта еллар буена сузылачак." Мәйдан ярыш теле иде. Мирзалар да Муса казыйны шул якка күндерергә яскана. "Хуп. Ярар", диде казый. "Корал сайлагыз, тиле канлылар." Атакай дәрвиш кырчакны ярыштан баш тартырга зәгыйф кенә кыстап карады. Каршы сүз әйтмәенчә генә кырчак ярышка әзерләнә башлады. Дилазар мирзага яхшы ат бирделәр, ул кылыч сайлаган. Кырчак исә хәнҗәр тагып, 6 кырлы чукмар алып атына менде. "Атакаем", диде ул. "Бәхиллә. Башкаша шарам юк минем." "Аллаһ ярлыкасын, улым", диде дәрвиш. Уенбаш җайдакларны мәйданның баш-башына бастырды. Быргы, барабаннар кагып, ярышчыларга әзерләнергә кушылды. Кинәт каты итеп шаң суктылар. Ярыш башланды. Дилазар мирза кылыч айкый, кырчак улан 6 кырлы чукмар белән кылычка аркылы төшә. Атлар тагын айырыла. Кырчак чукмар белән урган иде, Дилазар кылычын чукмар сабына аркылы куйды. Чукмар саллырак булу сәбәпле, Дилазар мирзаның кылычы кулыннан төшеп китте. Сызгыру, акыруларны, бәр, ор, мие чәчереп чыксын дигән сүзләрне кырчак ишетмәде.
Дилазар мирза отта шабып барган уңайдан ияренә ябышып, иелеп кылычын алырга уйлаган иде. Кызчак атының янтыгына үкшәләре белән типте дә, тубырчык барып Дилазарның атына күкрәге белән бәрде. Дилазар кылыч урынына туфрак ушлап янә иярендә турайды. Шунда кызчак шукмарын җәһәт кенә сул кулына күчереп, уңы белән җирдәге кылычны алып өлгерде. Мәйдан аның бу батырлыгын, осталыгын күреп, шаша-шаша «Шап! Үз кылышы белән шап!» дип кычкырды. Узып барышлый гына кызчак кылычны Атакай дәрвиш аягы янына кадап китте. Шукмарны ташлады да, бил хәнҗәрен алып, Дилазарга кычкырды. «Чыгар хәнҗәреңне!» диде. Дилазар мирзаның кынысы буш иде. Бая кылыч алам дигәндә төшергәнме ул бил хәнҗәрен, әллә бөтенләй үзе белән алмаган идеме? Мәгълүм түгел иде. Кызчакның хәнҗәрен ялангач килеш югары тотып, каты чабып килгәнен күрүгә, Дилазар мирза буш кынысын капшап, каушап калды. Ул як-ягына каранып алды да, әллә каян куеныннан ахрысы, әллә ияр җәясеннәнме кыска көпшәле мылтык тартып чыгарды. Мәйдан бердәм итеп куйды. «Ут чагар ярамый! Табанча ярамый! Хәнҗәргә каршы ут чагар ярамый!» дип кычкырды халык бер авыздан. Ләкин ашудан үчтән тилергән мирза халыкны да, хөкемдарларны да ишетер тыңлар дәрәҗәдә түгел иде. Дилазар төзәр-төзәмәс кыршакка атты. Әмма кыршак эшнең мөшкил икәнен сизеп, хәнҗәрен дошманы ягына чак кына алдарак томырып өлгергән иде инде. Кыршак уланга дөнья җимерелгән кебек тоелды. Каты шартлау, ике балтыры арасындагы тубырчыкның кинәт убылуы, башы белән җиргә бәрелүе бер мизгелдә булып алды сыман. Кемнәрдер акыра, сызгыра, кайдадыр сугыша башладылармы, аңларлык түгел иде. Кыршак бәрелгән башын тотып, зиһене яктыра башлагач кына аңлады. Бу канлы ярышта ике җан кыелган икән. Кыршакның хәнҗәре Дилазар мирзаның бугазына баткан. Дилазар аткан ядрә кәгел толымын үзеп, тубырчыкның маңгайына кергән булып чыкты. «Суеп калыйк!» дип кайсыдыр бисмилласын укый башлаган иде. Кыршак аңа ирек куймады. Бишара хайван соңгы тапкыр тартышты да жан бирде. Атасының төсе тубырчык янында ул байтак утырды. Дилазар мирза мәетенә борылып та карарга теләмәде. Ул кан дошманын үтереп, атасының, туганнарының үчен алганына да куанмый иде шикелле. Үсмер килеш тигезсез алышта азау ярган мирзаны җиңүдән соң үзенә олы дан килгәненә дә ул сөенми иде бугай. Җиңгән батыр буларак ул мәйданны тантаналы урап йөрергә дә теләмәде. Атының һәлак булуы аңа шатлыктан зуррак кайгы китергән иде. «Бу кардәш каны кыюның соңгысы булсын, балаларым», диде Муса казый. «Амин, шулай булсын», диделәр аның сүзен хуплап. Дилазар мирзаны Айдаладагы Аксөякләр каберстанына җирләделәр. Зираттан кайтканда Исмәгыйль мирза күзенең агы белән генә Юсуф мирзага багып, «Канәгатьме син?» диде. Юсуф мирза дәшмәде. Ул энесенең үчлекле холкын үтә дә яхшы белә иде. Бу янау иде. Шаярса көлсә дә, аннан ниндидер билгесез бер шом аңкый. Исмәгыйль мирза дустының әҗәлен Итәк, Шыгай һәм Шейх Мамай абыйларыннан күрә. Исмәгыйль мирза бер генә абыйсын да сөйми. Юсуфны айруша яратмый. Чөнки Шейх Мамай белән Юсуф атасының уң кул вә сул кул ягында утыра. Аннан соң Юсуф мирза Муса казыйның иң сөекле хатынының баласы. Исмәгыйль мирза атасының сөеклеләреннән саналса да, тәхет варисы буларак иң артта. 6-7 ир туганы аша тәхет күтәртмәсенә чаклы барып җитү өчен 3 гомерең дә җитмәс. Язмыш аны шулай төпче гылан иткән икән, килешергә генә кирәк. Сабыр гына үз өлешеңә тигән улыста яшәргә дә бит. Әллә анасы кытыртыгы белән, әллә каннан килә, әллә үзе дә сизмәстән Исмәгыйль абыйларына нәфрәтле булып үсте. «Канәгатьме дим, Юсуф мирза?» диде Исмәгыйль. Аның күзендә зәһәр бер үчлекле елмаю шагылып узды. «Хәттин ашмаң», диде абыйсы сабыр гына. «Олы абыең белән алай мыскыллы гәпләшмә». «Җәң, абый мирза»,
Алда яшисе бар бит әле, диде дә Исмагыйль атын ыргылдырып, усал шабып китте. Атакай дәрвиш белән Кыршак олан тыбырчыкны җирләп кайтып киләләр иде. Карабистә чатына җиткәндә, дәрвиш үзе кебек үк суфи шикмәне кигән ят бер әдәмнең җәяүле Исмагыйль мирза белән сөйләшеп торганын күрде. Исмагыйль нөкәрләре читтәрәк ат уйнатып мәшкилә, хуҗаларның ят дәрвиш белән сөйләшеп бетергәнен көтә. Мөхәммәдияр әйтеп куйды. Кем булыр бу? Кайда күрдем соң мин бу сукбайны? Диде өйгә кайтып җиткәндә. Мылтык базарында, диде Кыршак. Ул әдәм урыс сатучылар арасында йөри, мирзалар тирәсендә бөтерелә. Әллә нинди сәер кеше ул, балаби дәрвиш. Мөхәммәдияр, мин мылтык базарында булмадым бит, дип әйтмәкче иде, кирәксенмәде. Ул инде барысында төшенгән иде. Бу Филапи атлы монах иде. Ни өчен Филапи атлы урыс монахы суфи шикмәне киеп, Балаби исемле мөселман булып йөри? Кай җирләрдән бу тиклем ерак далага килеп ни кыла? Урыс сәүдәгәрләренә тәрҗемәче булып йөриме? Мәскәү илчеләренә хезмәт итәме? Алайса ни өчен соң ул шулай шикле? Мөхәммәдияр хаҗ юлында йөргәндә мусафирханәләрнең берсендә бу монахны күргәнлеген, аның Балаби түгел, Филапи икәнлеген, христиан динен мактап, ислам вә башка диннәрне мәсхәрә итәргә тырышып, мәзәкләр, хикәяләр сөйләгәнен дәрвишнең үзенә әйтмәкче булган иде дә, Исмагыйль мирза Филапины үзе белән алып, каты шаптырып китеп барды. Монах атакай дәрвишне күрде, таныды шикелле, әмма танымаганга салышты, күрмәмешкә салышты. Булар яныннан тизрәк китәргә ашыкты кебек. Мөхәммәдияр белән Кылынтай күпме генә эзләсәләр дә, Балаби дәрвиш кыяфәтенә кереп йөрүче монахны очрата алмадылар. Кыршак мылтык базарын күзәтте. Балаби килмәде. Аның каравы Исмагыйль мирзаның туй уеннарында алтын вә асыл ташлар белән бизәлгән ут шагар табанчасын булгап, мактанганлыгы мәгълүм булды. Сөембикәгә илтүче 4нче сукмак. Идегәй әмир. Котлы кыя угылы. Шама белән 1348 елда туган. 1419 елда үтерелә. Иң мәшһүр әмирләрнең берсе. Дастаннарга, риваятләргә кергән бөек һәм катлаулы шәхес. Кара тут йөзле, бөркет борынлы, куәтле сугыш остасы, курку белмәс баһадир, мәһабәт ир буларак аның сурәте тарихка кереп калган. Норадын әмир. Идегәйнең иң сөекле угылы. Алтын сарай тәхетен бүлешкәндә ата белән угыл дошманлаша. Дошман кулыннан үлем ярасы алгач, Норадын атасыннан гафу сорап, һәлак була. 1419 елда үтерелә. Ваккас әмир. Норадын угылы. Тарихта мәшһүрлеге күренми. Муса әмир. Ваккас угылы. Нугай сарайшыгында әмир. Тарихта аны Муса казый да хан дип тә йөртәләр. Юсуф әмир. Муса казыйның угылы. Юсуф мирза, бәк, әмир, Юсуф әмирнең 8 угылы була. Сөембикә. Нугай әмире Юсуф бәкнең иң сөекле, иң гүзәл, иң акыллы, иң шөһрәтле кызы. 1516 еллар тирәсендә туа. Сөембикәнең тууы. Сайгылы бикә бик озак тулгаклады. Инде өмет үзгәндә хан сарайның киндек әбисе әйтте. Кыл бияләй белән тартырга кала, диде. Баланы кыл бияләй кидергән кыскыч белән тартып алдылар.
Угыл, улан, диде киндек әбисе. Уланның киндеген кисеп, ике аягыннан күтәреп, шәбәкләп карадылар. Бәбәй тавыш бирмәде. Хамамга йөгерегез, бер ләгәнгә жылы, икенчесенә салкын су салыгыз, диде әби. Киндекче баланы чүпрәккә төреп, мунчага йөгерде. Анда ул жансыз сабыйны әвәли шәбәкли бер салкын суга, бер талык суга шумдыра уятырга тырышты. Ул арада эшкәридән бала җылаган тавыш ишетелде. Бәрәкалла, дип уйлады киндек әбисе. Игезәкләр микәнни? Бирсен Ходай. Чыннан да, икенче улан тууга ук шырыйлап, кычкыра да башлады. Сайгылы Солтан, кыз уланың да бар, диделәр якыннары. Сайгылы башын калкытты. Угылым кайда? Угылым ник дәшми? Диде ана. Кызыңны күреп бак, озакламый угылыңны да алып килерләр, диде киндек әбисе. Угылымны терелтегез, дип ашынып кычкырды Сайгылы. Кыйындырып, жифар майы белән сыпырып салап биләүләгәч, кызны анасы куйнына салдылар. Ләкин Сайгылы һаман «Угылым кайда? Угылымны китерегез!» дип җылады. Киндек әбисе белән хатыннар баланы байтак вакыт бер үзлексез суга шумдырып, әвәләп янә шәбәкләп барып беттеләр. Булмады инде. Туктатыйк бу бикәр эшне дигәндә генә, сабый хәлсез песи баласы тавышына охшаш аваз чыгарды. Шулай итеп, угыл уланга жан инде. Киндек әбисе аның терелгәненә куанмады кебек. Ул эштән генә «Аллаһ алса, хәерлерәк булыр. Мантырга охшамаган», диде. Сабыйның озынча башын ике ушы белән йомарлап, сак кына кыскалап алды. Баланың баш кимерчәге имгәнгәнен ул бер кемгә дә белгертмәде. Биләүле угылын күргәч, Сайгылы йылмаеп җибәрде. Угыл улан имчәкне ике тапкыр суырды да йокыга китте. Кыз улан исә ашарга сорый, ашык көчле тавыш белән җылый иде. Йосыф мирза йорты янына яшь мирзалар, яшь бикәчләр, бала аланнар җыелып, Сайгылы бикәнең баладан котылганын көтте. Үзләре һай-һаулап кычкыра, кайсы казанга арба киндеге белән сугып шаң тавышы чыгара. Кемдер шуен таба кага, барабан дөмбердәтәләр, берәүләре ярык бырга акырта, кулында корал фәлән булмаганнар муен тамырлары шартлайдай булып, «Албасты, юлбасты, якын килмәң кит, игә кермәң каш, һай-һау, албасты, йортбасты, сабыйны читләтеп уз!» дип кычкыралар иде. Таң атар-атмастан Карабистә күчәләрен кәрнәй, дөмдөмбак, давылбаз авазлары уятты. Йосыф мирзаның игезәкләре бар! Берсе угыл, берсе кыз бала! Дигән хәбәр һәр курага, һәр колакка үтеп керде. Карабистә халкы сөенә, базар халкы сөенә, мирзалар бистәсе сөенә, хан сарай сөенә, бөтен ил сөенә иде. Муса түрә 40 көн туй ясарга әмер бирде. Нинди генә вакыйгалар булса да, туй азагынаша дәвам итсен, диде түрә. Яу килсә, туйга алыгыз. Давыл чыкса, давылдан соң бәйрәм итегез. Үлем җитем булса да, туйны туктатмагыз. Йосыф мирза Карабистәнең Атакай дәрвишне сарайга китертте. Тантана ясап, ул дирбияләнгән яхшы бәйгер атның тизгенен Атакай дәрвишкә тоттырды. Бала туйына җыелган мирзалар, чит ил кунаклар алдында Йосыф мирза: «Юраганың юш килде, дәрвиш. Сиңа иң яхшы атым мал булсын», диде. «Йола кушуынча, син бу атка менеп, минем белән айдаланы әйләнеп кайтырга тиешсең». Бу хәтле дә олы бүләк, бу хәтле дә бөек хөрмәт берәүләрне аяктан егар иде. Атакай дәрвиш куанмады, әмма биргән бүләктән баш тартырга да җөрьәт итмәде. Салмак кына тизгенне үз кулына алды. Сайгылының бәбәйләвен зарыгып көткәннәр арасында иң алгысыганы Муса түрә иде. Игезәкләрне Муса әмере илә эшкәригә алып керделәр. Муса карт баба «Субханалла, бисмилла» дия берәм-берәм балаларны кулына алып бакты. Ир балага карап, «Сөйен бәк» дип, кыз балага карап, «Сөем тутай» дип дәште.
Бу да шу мин үлсәм, үлмәсәм дә шушы исемнәр балаларга ат булсын дигән сүз иде. Сөенбәк белән Сөем тутайны даяга тапшырып, Муса түрә эчкәридә ялгызы калырга теләде. Йосыф мирза исә сарайдан чыкты. Йосыф мирза белән Атакай дәрвиш ияргә менделәр. Якыннары Йосыф мирзага оланны, дәрвишкә кыз баланы тоттырдылар. Кәрнайлар шалынды, барабаннар бәрелде. Алтын таш мәйданына җыелган халык Йосыф мирза атының тояклары астына күп итеп уксаплар сипте. Батыр олан булсын, мәргән олан булсын. Атакай дәрвиш атының аягы астына гөлләр, чәчәкләр ыргыттылар. Кыз олан чәчәк кебек матур, гүзәл булып үссен дигән сүз иде бу. Атлар алга ыргылды. Нуга иле, жылкы илендә яңа туган баланың авызына жылкы майы сөртеп, ат мингезү бишек туеның башы икәнен дә җилкендерү өчен сабыйны атасына биреп, бер урам әйләндереп, хан сарайга кайтырга кирәклегендә Атакай дәрвиш яхшы белә иде. Әмма җилкендерү йоласына катнашканы булмагангамы, әллә кочагында аның кыз кардәше яткангамы? Ул соклануын яшермичә, «Субханалла» дип куана, елмая иде. «Һәйдүк!» диде Йосыф мирза, әллә атына, әллә янәшә юыртучы дәрвишкә эндәшеп. Йолада катнашучы яшь мирзалар, Йосыф мирзаның якыннары артта калды. Йосыф мирза атын бар көченә куалый. Дәрвиш тә аннан калышмый. Алар тымырылып алга чыктылар. Бераздан алар кара бистәдә, аннары айдалада иде инде. Биләү читен ашып, дәрвиш Сөем тутайга карады. «Субханалла, субханалла! Бул син язмыш бакчасында талмас былбыл!» диде ул. «Атаң-анаң тигез булсын, яхшы ат юлдашың булсын!» Айдала буйлатып, дулый-дулый рәхәтләнеп чаптылар. Аннан соң атларны иркенгә куеп, ике җайдак тигезләнде. Кайтыр юлга борылдылар. Атакай дәрвиш күз кырые белән генә Йосыф мирзага карап алды. Мирза бәхетле иде ахрысы. Ул сизелер-сизелмәс кенә елмая, авыз эченнән генә моңланамы, дуга укыймы, нидер көйле иде. Айдала түрендә бихисап жылкы, куй көтүләре салмак кына утлый. Ат аяк астында кылганнар дулкыны бер-берсен куып уйный. Йомшак, назлы дала җиле исә. Офык чите монарланып, кымырҗып тора. Күк гөмбәзе тулы тургай тавышы. Атакай дәрвиш янә сабый кызның йөзенә бакты. Кызчык җыламый иде. Атка менгезеп җилкендергән чакта бала җылаудан туктаса, яхшы фал санала. Димәк, аның гомере дәрәҗәдә, тәкъдир иярендә узачак. Ике бала да тыныч. Кыз баланың күзе ачык. Дәрвишнең исе китте. Сөем тутайның карашында мәгънә бар сыман тоелды аңа. Ул гаять җитди, күзләрен тутырып, агасына карап ята. Сабый бөтенесен аңларга тырыша кебек. Саба җилендә тоя, тургайларны да күрә ишетә сыман. 5 тәүлеклек сабый агасы кулында җилкенеп чапканын да аңлыйдыр шикелле. «Таныйсыңмы ни агаңны?» диде дәрвиш көлемсерәп. Сөем тутай карашын күктәге тургайгамы, болыткамы күчерде. Баланың күзендә бер кош сүрәте пәйда булды. Дәрвиш тә тиз генә күккә карады. Аның йөрәге жу итеп китте. Күктә, биектә кара кош оча иде. Канатларын җәйгән дә һич талпынмыйча, күккә, далага, ике җайдакка, ерак болындагы җылкыларга, куйларга, дөяләргә, мин генә хуҗа дигәндәй, үз көченә инанып, мәгърур кара кош сабыр гына оча. Йосыф мирза һаман елмая. Ул бәхетле. Дәрвиш Йосыф мирзадан: «Биектәге кызгынны, кара кошны күрәсеңме?» дип сорады. Йосыф мирза югарыга күтәрелеп карады. Алай карады, былай карангалады да, «Берни дә күренми», диде. Кара кошны Йосыф мирзаның да күзе элдерми икән. Ә кызгын бар. Кызгын йөзә, күктә ул хуҗа. Озакламый бик тиздән ул далага да, даладагы бөтен малга да ия булачак. Кара кош ашыкмый ул, форсат көтә. Гаҗәп. Атасы күрми, яңа туган сабый кара кызгынны күрә. Муса казыйның балалары арасында иң мәшһүре, иң сабыры Йосыф мирзадыр.
Сіңлесе Сайгүліні Юсуф Мирзаға ярашкәш, Мөхәммәдияр бик куанган иде. Яхшы ир насип итте Сайгүлегә. Нугай далаларындағы муллык, Нугай йортының абруе һәр кемгә мәгълүм. Шул йортның атаклы мирзасы мәһәбәт ир-егет Юсуфның хәләле булу, ханбикә булу белән бер. Әмма Нугай түрәсе Муса казый үзе дә, башка угыллары, мирзалар да дәүләт эшләрендә алдан күреп, һич югында 5-10 елга гына булса да, киләчәккә карап эш йөртә белмәделәр. Үзара кырышып, дала җәйләү бүлешеп, күршеләр белән барымта-карымта уйнап, кечкенә бер җиңүне дә бөек галәбәгә санап, чит ил сәүдәгәрләре, илчеләрнең юк-бар бүләгенә алданып яшәделәр. Нугайларның иң олы түрәсе дә, Мәскәүдән килгән гап-гади сәүдәгәр, җәбәхәер генә монах хәтле дә алга карап эш кыла алмады. Бүген булмаса иртәгә Нугай тәхете бушаячак. Муса казый әҗәл шаукымы белән генә аякланды. Монысы хак. Тәхет варисы кем? Шыгаймы? Итәк мирзамы? Шейх Мамай бәкме? Өлкән угыл калыр, әмма яшь ягыннан өлкән угыл сай зиһенле булса, илне кая алып китәр? Нугай йортының төзек түгеллегенә Казан йортының язмышы да ай-хайнык бәйле. Тәхеттә кем булса да, аңа акыл бирердә яхшы киңәшче кирәк. Әлбәттә, Юсуф Мирза бу эшкә кулайларның да кулайы бит юк исә. Шулай уйлады Дәрвиш. Атлар салмак адымга күчкәч, Дәрвиш: «Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху», диде. «Исән аманмысың, Юсуф Мирза кияү?» Күзгә күз текәлде. Дәрвиш аңлады. Бу бер катлы кияү моңарча аны танымаган икән. Юсуф Мирзаның гаҗәпләнеп ачылган күзләрендәге сөальгә җавап буларак ул: «Дөрес», диде. «Дөрес, Юсуф кияү. Бу мин булам». «Мөхәммәдияр кайнагам?» диде Мирза. Бу аның гаҗәпләнүе дә, сорауы да, җавабы да иде. «Кайнагам! Охшаттым! Сунардан кайтканда ук охшаткан идем. Карагыз, дидем, бу Суфи минем кайнагам Мөхәммәдиярга охшаш, дидем». «Алышынгансың, кайнагам. Затлы бәк киемнәрен ташлаганыңны ишетә беләдер идем. Ләкин кем уйлаган шушылай күрешербез дип?» «Ташламадым, кияү. Бәк киемнәрен ташлаттылар». «Ие, кыен булгандыр. Булай дәрвиш ямаушалары киеп, сукбайлыкта йөридер дип, башыма да китермәдем». Юсуф Мирза елмайып куйды. «Меңдә бер кичәдәге мәгърип шымчысына охшагансың». Юсуф Мирза әлбәттә бу сүзләрен шаярып әйтте. Әмма Мөхәммәдияр елмаймады. Ул тирән сулыш алды. Дөресрәге, бу көрсенү иде. Авыр кайгыданмы, үз язмышының шулай алмашынучан булганынамы, ул шулай тирән көрсенде. Дала җиле Мөхәммәдияр үпкәләренә кереп, өтеп алырдай кайнарланып чыкты. «Мирза кияү», диде ул. «Мин чыннан да шымчы бит». Юсуф Мирза ялт итеп Мөхәммәдиярга бакты. Атакай дәрвиш кыяфәтендәге кайнагасы шаяртмыймы икән дип, тикшереп сынап карады ул. Юк, Мөхәммәдияр чырайында ул уен чаткылары күрмәде. Кайнагасы янә әйтте. Казан сарайының шагыйре, Хаҗи угылы Хаҗи Мөхәммәдияр иңенә суфи шикмәне бөркәнеп, җәяүләп ил гизәргә мәҗбүр икән, монда шаккатырга урын бардыр ихтимал. Нугай йорты тулы, сарайчык базарлары тулы кяфер шамчылары йөргәндә, кайнагаң исемен яшереп юл чыккан икән. Ни гаҗәп?» «Нинди шымчы? Кайда шымчы?» диде Мирза. Мөселман шапаны ябынып, урыс базаркәннәре Исмәгыйль Мирзаны кунакка чакырып, юк-бар уенчык, утчагар мылтык белән алдап, хәмер эчертеп сәрхуш ясап сыйлаган Филапи Карабаш шымчы булыр. «Бала бидәрбишне әйтәсеңме, кайнагам?» диде Мирза һәм, җавап та көтеп тормаенча: «Я тәңрем, шул бичара суфимы шымчы? Күрсәтер әле ул безгә бичаралыкны. Үзебез бичара булып калмагайык», диде Мөхәммәдияр. «Я кайнагам», диде Мирза.
Бала Бисуфи Филапик кәфір булсын да дей, нишли ала улмында, нуға йортында. Мөхәммәдияр бишарадай кыйылып төште. Иштән генә. Бер катлы сабый син, Юсуф Мирза кияү, дип тагын көрсенеп куйды. Сүзне ерактанрак башларга кирәк иде. Мирза, диде Мөхәммәдияр, син Мөхәммәд Әмин ханның үлем түшәгендә ятканлыгын беләсеңме? Казаннан шапкын килде, Хода кушса аякланыр иншалла. Хан үлем ястыгында, Мирза. Ханны агуладылар. Ярлыкта андый сүз юк? Бел кияү. Мөхәммәд Әмин ханны агуладылар. Бу турыда агулаучылар белән мин генә беләм. Үз хастасыдыр кайнагам, аны кем агуласын? 48 яшьмени ул ир кешегә. Тап таза иде, баһадир иде. Хәзер хаста, эт кебек улап ята. Урыннан тора алмаячак. Кем эше? Шымчылар эше. Безнең ханнарны я агасы үтерә, я баласы агулый, я чит ил шымчылары багышлый. Үз үлеме белән үлгән хан тарихта юк. Далагыз киң шул сезнең. Нугайлар кардәшләр, җил болыт кебек күчеп йөрисез. Таш калалар салырга вакытыгыз да, теләгегез дә юктыр. Төптәнрәк, тәдбирлерәк уйларга теләмисез. Җилләр үтәр, сүзләр бетәр, күп халыклар судай кымга сеңәр. Таш шәһәрләр мәңге калыр. Таш шәһәре булган халык бетмәс. Таш калалар салдырып айдаланы бузаргамы кайнагай, диде Мирза. Юк инде, монысы булмас. Даладагы жылкылар, жылкышылар шәһәрдә яши алмас. Шик буйларында кирәк ул таш калгалар кияү. Кирип кашар өчен, икмәк тотар өчен кирәк ул калгалар. Яу шабар өчен түгел, илне тотар өчен кирәк ул калгалар. Һәр бакчаның булыр багучысы, багучының булыр өйе тирмәсе. Жанымның бер өлеше, бәгыремнең бер кисәге, Нугаем иле. Җилдән җитез атлар белән генә даланы дошманнардан саклап булмый. Ат заманы бәлки узып бара торгандыр. Ут шагарлар, туплар, тимер мылтыклар кирәк. Айдала мирзаларының иң зур максаты күрше туганның малын куып, барымта ясау. Уйлап бак, дип дәвам итте Мөхәммәдияр. Ниләр кылына якын илләрдә, ерак илләрдә. Казан ханы кабер якасында, Казанның икенче ханы Мәскәү зинданында чыри. Бармы башка бер ил, бүтән бер падишах, кайсыдыр ки күрше ил падишасын төрмәдә черетә? Бармы? Синең атаң Муса казый ябып тотамы берәр ханны, берәр патшаны? Төрек солтанымы җиңелгән патшаларны зинданнарга яба? Бөек князь Василий Габдуллатиф ханны азат иткән, диде Мирза. Иткән, диде Мөхәммәдияр. Азат иткән. Ни өчен ул алай булгач, Габдуллатиф ханны Кырымга да, Казанга да җибәрми? Патша аңа Каширы каласын бөтен кереме белән биргән. Мөхәммәдияр ачулы итеп көлде. Корчак белән уйнагандай уйный Василий патша ханнар белән. Төрмәгә яба да, шеретә дә, яне азат итеп үз янына утырта. Кәйфе кырылса, яне тагын зинданга ташлый. Юсуф Мирза җавап кайтармады. Мөхәммәдияр да тынып калды. Ләкин аның әйтәсе сүзе әле бетмәгән. Әйтәсе сүзнең башыгына иде. Касыйм ханы Шәйх Әүлияр мәрхүм булды бу ел. Тәхеттә аның угылы Шах Гали. Шах Гали Мәскәү сүзеннән бер кайчанда чыкмаячак. Казанның танау төбендә бу хан Казанга мәңге дошман булачак. Мәскәүнең карашы ерак гасырларга төбәлгән. Ай-һай еракка киткән бу караш. Мәскәү Кырым юлына Тула таш кирмәнен җиткезеп маташа. Тула шәһәрендә туп, мылтык ясаучылар кайнаша. Йөзәр тимерче бер юлы туп ясый, ядрә куя. Шик буендагы калаларны таш диварлар белән әйләндерәләр. Ширкәүләр салалар, һәр ширкәү амбарларында елларга җитәрлек ризыклар туплана. Поплары, карабаш монахлары күпләп ширкәүләргә икмәк җыя. Су өстен тутырып сугыш кимәләре ясый урыс.
Дөньяга шәшелеп, суфи дәрвиш кыяфәтенә кереп, кара башлары, кара туннары күзәтә. Эшкә керә, серләр ала, мәгълүмат туплый. Ай-һай еракка, тирәнгә карый Мәскәү. Даланы да кулга алса, бетте Казан, китте Нугай, китте Хаҗи Тархан. Нугай мирзаларына көймәләр дә, таш кальгалар да, туп мылтыклар да кирәк түгел шул. Мөхәммәдияр Юсуф мирзага шуларны сөйләр өчен сәфәр чыккан иде. Йортны ныгытырга, үзара тату торып кына бәйсез яшәп булачагын аңнарына сеңдерергә истәп сәфәр тотты. Бу сүзләрдән соң Юсуф мирза уйга калды. Аның шулай авыр уйлар белән мәшгульлеген күреп, Мөхәммәдиярның зиһенендә бер якты нокта пәйда булды. Аңлар Юсуф мирза, башкаларга да аңлатыр. Сабый кыбырсый башлагач, алар хәллүрләп шаба башладылар. Юла буенча алар атларын куып, күбеккә батырып кайтырга тиешләр иде. «Һәйдә!» дип җилкендереп кычкырды Юсуф мирза. «Оч, турыкай!» Күптәннән узышасы килгән айгырлар кала ягына томырылды. Карабистә халкаларны «Мең яшә, угылан! Мең яшә!» дип кычкырып каршылады. Ләкин Мөхәммәдияр шушы алкышларда бер тыйлыгу, теләр-теләмәслек бер нәрсә сизде. Карабистәлеләр артык күп түгел. Анда-санда кулларына песи тотканнар. Аргы якта карабистә белән дала тоташкан кырда берничә кеше җан фәрманга песи куып йөри. Олы-олы иратлар, малай-уланнар мәчеләргә зур ау оештырганнар. Мәйет аша песи сикереп чыкса, ләхеткә иңдергән төнне үк мәрхүмнең җаны әрвах булып өйгә кайта икән. Имеш, шул әрвах туганнарына гел йокы бирмәячәк икән. Шуңа күрә бу якларда кеше үлгәч, бөтен песи халкын мәйет җирләгәнче бикләп тоталар. Мөхәммәдияр төшенде. Калада мәйет бар. Кемдер үлгән. Нугай түрәсе Мусадыр мөгаен. Әмма ул Юсуф мирзага бу турыда бер ни дә әйтмәде. Күрмәүе хәерлерәк. Вакыты җиткәч үзе белер. Сарайдагылар әйтер. Хансарайга җиткәч, алар кулыннан балаларны даялар алды. Юсуф мирза иярдән сикереп төшүгә Шейх Мамай бәк килеп. «Атакай», диде. Башка сүз кирәкми иде. Хансарай капкасы алдында да, сарай эчендә дә кинәт бузлаучылар җылый башлады. Берничә җегет, гадәттәгечә сул яктан түгел, уң өзәңгегә басып, чаптырларына атланды. Атлылар төрлесе төрле урам буйлап чабып китте. Алар бераз баргач, атларын тыя төшеп, «Ваккас угылы Муса казый җанаплары фанидан китте!» дип җыламсырап кычкырдылар. «Урыны җәннәттә булсын!» дип кайтарды ишеткәннәр. «Амин!» дип атлылар тагын алга таба юыртып китеп бардылар. Бузлаучы хатыннар да инде хәбәрне ишетеп, мәрхүм янына ашыга. Сарайга таба йөрүчеләр дә капкага җитәр-җитмәс иярдән төшеп, «Ай бавырым, ау, һай туганым, ау!» дип кычкыра-кычкыра җылый иде. Бузлаучы хатын тавышы янә ялгыз кала. «Ай бавырым йөрәгем, Нугай илнең тоткасы гу, Идегәйнең нәселе гу, кылыч тотса кырган гу, җәя тотса сырган гу, ялан тотса үзгән гу. Вәккас баба баласы, илне тоткан атасы Муса пәйгамбәрдән ат алган, дала иңләп мал тарган, урда буйлый дан тоткан Муса түрә ник киштең, ник киштең?» Аның әйткәннәрен бөтен кеше бер юлы кабатлый иде. Мәрхүмнең васыятын тоттылар. Аның җеназасында ясин чыгучы Атакай дәрвиш Мөхәммәдияр булды. Муса казыйны җирләгәч, сарайчык бушап калды. Илче-килчеләр дә, туган-тумача да, кунак-күршеләр дә таралышты. Дөнья бераз тынычлангач, Юсуф мирзага ияреп Мөхәммәдияр Сойгылы бикә янына керде. Тамак кырып алгач, Юсуф мирза сүз башлады. «Атакай җеназасына Коръән чыкканда бигрәк моңлы бу дәрвиштең мәкаме, дигән идең. Менә аның үзен алып килдем». Сойгылы бикә аптырап калды. Моңарчы хатыннар ягына бер генә чит-ят ирнең кергәне юк иде. Хәтта Юсуф мирзаның да башка берәрсен ияртеп кергәне булмады. Бу гайры табигый хәлне Сойгылы бикә аңлый алмады. «Юсуф мирза,
Яхшылабрак кара, диде. Исән амансыңмы, сеңлем? Диде Мөхәммәдияр. Әстәгъфирулла, я Аллам, я Ходаем, диде Сойгылы бикә. Абыкаемла! Бер туган абысын күрүгә артык куандымы, кайчандыр бәкләр, шаһзадәләрдәй затлы киенеп, мәгърур төз атлап йөргән остаз Мөхәммәдиярның тупас йон белән каты киндер алаша җеп катыштырып суккан ямаулы җөббә кигән суфи дәрвишкә әверелгәненә ашыныпмы, Сойгылы бикә кинәт сулкылдап, абыйсы күкрәгенә йөзен яшерде. Аның бу халәте тиз үтте. Ул дымлы күзләре белән елмая көлә, сүз әйтә алмыйча, «Абыкаемла!» дип кабатлады. Бер кемне чакырмаенча алар өчәү генә озак утырдылар. Чәй кымыздан соң игезәкләрне китереп, янәшә салдылар. Сабилар өстендә Хаҗи угылы Хаҗи Мөхәммәдияр остаз Коръән чыкты. Коръән укыганда да, соңра берәм-берәм кулына алып сөйгәндә дә Мөхәммәдияр шуңа игътибар итте ки, хәер, айдалада җилкендереп йөргәндә дә чамалаган иде ул. Сөенбәк җыламый да, ашарга да эзләми, тик ята. Зәгыйф кенә ыңгырашып йоклый. Сөем тутай тупырдап тора, җылый, боргалана, эзләнә, шәбәләнә. Аллаһ Тәгалә хәерле кылсын, диде Мөхәммәдияр. Ата белән ана Мөхәммәдиярның тел төбен төшенмәделәр. Сөенбәк гариплеккә дучар ителгән иде. Алар Сойгыленең сабый чаклары, Казан елгасында уйный көлә су кыйнулары, Бату белә язганда абыйсы Мөхәммәдиярның аны коткаруы, хан болындагы сабан туйлары турында бәйнә-бәйнә, кайта-кайта рәхәтләнеп сөйләштеләр. Мөхәммәдияр белән Кыршак олан Карабистә очындагы алачыкта соңгы төннәрен уздырдылар. Мөхәммәдияр Хаҗи Тарханга баручы кәрваннарның берсенә ялгызы гына тагылып китәргә тиеш иде. Кылынтай да аннан калырга теләмәде. Дөрес шул. Мөхәммәдиярның да аны монда калдырырга теләге юк иде. Дилазар Мирза талаган мөлкәтен Кылынтай кире сорамады. 2 яхшы җылкы, атасының алтын-көмешле 2 дирбиясен генә алды. Куй, җылкы, дия көтүләре өчен бераз акчалата алып, Атакай дәрвиш качырга, Кыршак олан Юсуф Мирзаның сөенчегә биргән атына менеп, Хаҗи Тарханга юл алдылар. Сарайчык каласыннан чыгып киткән кечкенә бу карванчыкка баксаң, зиннәтле дирбияле яхшы атка атланган шаһзадә, карт ишәккә атланган хезмәтче китеп бара дип уйларга мөмкин булыр иде. Хан сарайның улы манарасының мөнбәрендә Сойгылы бикә ераклаша баручы абыйсы Мөхәммәдияр, Таргын угылы Кыршак Мирзага карап, тавышсыз-тынсыз гына җылый иде. Аерылышу сагышыннан да түгел, абыйсын соңгы тапкыр күргәнен сизенеп тә түгелдер бу җылау. Кемдер сорнай уйный башлады да, күз яшьләре үзеннән үзе саркып чыкты. Сойгылы кызчыгын имезеп утыра иде. Сөенбәк йоклый. Шушы сорнай янмас кызны уйный башлагач, нишләргә белмичә ул манарага менде. Кем уйныйсың бу көйне? Бәгырьләргә үтәрлек итеп моңлы уйныйлар. 2 сорнай бергә уйный иде бугай. Сойгылы бикә карашы белән эзләнә торгач тапты. Шәһәрдән чыгып Хаҗи Тарханга китеп баручы 2 юлчы уйный икән бу көйне. Янмас кызны Сойгыленең Мөхәммәдияр абыйсы гына шулай үзәкләрне зәрлек итеп уйный ала баса. Бер-берсенә тагылган пар атлар да, җайда үзе дә, терек-терек атлап баручы кашырга атланган Мөхәммәдияр да офыкка кереп күренмәс булдылар. Әмма көй һич ерагаймый кебек. Һаман яңгырый иде. Бәлки ул Сойгылы бикә колагында калып, шулай озак ишетелә торгандыр. Аның күңелендә яңгырыйдыр. Ханым бикә кызчыгын сак кына баш өстенә күтәрде. Көйне тыңла, кызым. Агаңны күреп кал дигән сүзе булгандыр аның. Әллә кояшка күрсәтергә теләдеме ул кызының йөзен? Әллә айдала түреннән килгән җылы йомшак җил уяттымы? Сабый күзен ачты. Дала ягыннан искән җил алып килгән үзәк-үзгеч сорнай моңын сөем кызчыкта тыңлыйдыр сыман тоелды Сойгылы бикәгә. Яңа туган сабый күрә микән соң бу нурлы дөньяны? Ишетә микән бу сихри моңнарны? Ихтимал, бәлки, шыннан да сабый янмас кыз көен тыңлыйдыр. Бәлки, аның уянып кына килә торган зиһененә, саф, сада күңеленә менә шушы көй,
әші тәқдир күйі язылып бара тұрғандыр. Бик ихтимал. Бу вакыйга Хижрәттән соң 922 сәнәдә 1516 елда Күсе елында булды. Айдала. Нугайларның даладай киң, даладай озын шушы жырын сөйіп тыңлый Мөхәммәдияр. Шықсам гынай жайдақ, ай далагай, атым ярсый бәйге яу теләп. Мұны кәрванға келіп қушылған Хәсән Мирза жырлый. Сарайшықтан шығып 2 төн узгач, аларга озын юлның як-якларындагы кышлауларыннан, өске як җәйләүләрдән берән-сәрән юлчылар кушыла башлады. Хәсән Мирза кебек ялгыз гына да руы белән дә үзләренә бер олы кәрван булырдай нәселле тукымнар да бер юлга төшкәч, кәрван шактый зурайды. Хәсән Мирзаны яхшы белә Мөхәммәдияр. Нугай йортының 10 олысында гына да 10 тапкыр дан алган җыручы, остаз шагыйрь Хәсән Мирзаның исеме Үрхән буйларынан алып Дунайгаcha, Кырым, Казаннарга мәгълүмдер. Мирза буларак түгел, тугры сүзле шагыйрь буларак, халык кайгысын үз кыйбласы ясаган бу остазга халык үзе Хәсән кайгылы кушаматы биргән. Кайсы Хәсән? Мирза Хәсәнме? Юк, кайгылы Хәсән булыр өчен 1-2 моңлы җыру җырлау гына җитми. Бөек дала эчендә, бөек Нугай илендә мәшһүр шәхесләр күп. Дастаннарга кергән батырлар, шөһрәтле галимнәр бар. Кылыч белән дошман турап, дан эчендә яшәп, дан эчендә үлеп, дан яткәре булып яши андыйлар. Галимнәр дә шулай ук үз исемнәрен мәңгелек данга күмәләр. Яман түрәләр дә үз яманлыклары белән тарихта кала. Мирзалыктан ваз кичеп, дөнья малына кул селтәп, әнә шул яман атлы түрәләргә сүз кылышын, тел Зөлфикарын кыныдан алып кизәнгән асыл ирзат кайгылы Хәсәннең әсәрләрен Мөхәммәдияр күңелдән бикләп белә. Әмма ул әлегә шуны гына төшенеп җитми. Кая бара кайгылы Хәсән? Сарайшыктан Нугай йортының иң олы түрәсе Шейх Мамай Бәктән Хаҗи Тархан түрәсе Касайга барамы? Нигә ул үзенең сәфәрен әнә шулай бөтен Айдалага мәгълүм кыла? Нигә ул моңарчыга караганда да кайгылырак җырлый? Бөтенләйгә киткәндәй үзгәләнә. Әллә каргап китәме ул үз даласын? Дала хуҗаларына үпкәсе шулай авырмы? Атакай, диде кыршак. Яхшы атка мен, барма ишәк өстендә. Мөхәммәдияр әллә ишетмәде, әллә үз уйларын бүлдереп, юк белән бәйләнгәнгә ачуланыпмы, дәшмәде. Инде тагы кабатлап. Ташла шул карт кашырыңны, дигәч үз алдына сөйләнгәндәй. Түргә менеп түрә булуы фәлән дә тормый, диде. Ә менә төшүе... Ул башлаган сүзен шулай әйтеп бетермәде. Кылынтай Мирзаның юл озынлыктан, гел бер төрлелектән эше пыша иде. Тамамланмаган сүз аның өчен бер табыш, мавыктыргыч бер баш ваткыч булды. Нәрсә әйтергә теләде бу Атакай дәрвиш? Атка менү, ияргә утыру турында әйткән булып, ниндидер бер олы мәгънәле сүзне өзде. Олы яшьтәге кешегә биек ияргә менү кыен түгел, ә төшүе кыенмы? Биектән йыгылганчы ишәктән йыгылуы хәвефсезрәк дип әйтүе булдымы? Тел төбенә салып, дәрвиш агай ни әйтте? Кактырып-суктырып, әйләнеп, тулганып, ул моны әйтте. Тәхеткә менүе кыен түгел, тәхеттә утыруы кыен. Тәхеттән түрәне яки бәреп төшерәләр, я булмаса, ул тәхетен ташлап кашарга мәҗбүр була. Бәс, түрәлеккә омтылма. Менә шулай диде. Шықсам гына жайдак, ай далага, ай... Нугай далалары ярсу атларының борынгы иле. Тау халыклары таусыз яши алмаган күк, дала кешесе дә даласыз яши алмас.
Комга ташланган балык кебек булыр иде. Шушы киңлекләрне ташлап, Нугай баласы нигә дип ирекледән ирексез үзен таш калага, таш капчыкка ябып куйсын. Таш шәһәрләр салган Болгар, Казан халкын Нугай балалары олы итә. Хаҗи Тархан, Салхат, Бакчасарай, Таш Кирмән калгаларында бай тормышта яшәүче ханнар, бәкләр, мирзаларга да Нугайлар соклана. Әмма кышлаудан җәйләүләргә, җәйләүдән янә кышлауга даланы иңләп буйлап күчеп йөрү алар өчен җәннәтең белән бер. Кыршак Ылан ташла шул карт кашырыңны дигәч, ул тирән уйларыннан аерылып Кыршакка бакты. Ылан кирфекләре белән генә елмаеп, аңа карап тора иде. Мөхәммәдияр зиһененнән мәхәббәт ир-җегет булачак бу үсмер, Таргын угылы Кылынтай Мирза дигән уй сызылып узды. Әмма соклануын канәгатьсезлек галәмәте буларак бүтән уй күмеп китте. Байгыш байыса, балтасын баткакка батыра ди. Хәзер ишәкнең кирәге калмадымы ни? Бер утар яхшы атны бот арасына кыстыргач, карт кашырны ташларга кирәк микән ни? Остазның карашында ризасызлык билгеләрен күргәч, Кыршак Ылан сүз куертмады. Дала белән офык тоташкан якка күз ташлады. Кайгылы Хәсән әле һаман җырлый иде. Бу җырның башы да, уртасы да, азагы да юк бугай. Киң даланың да ышыкырые юк. Хәсән Мирзаның бу җыры белән Нугай даласы берсеннән-берсе аерылып яши алмас кебек тоела. Кара каргыш диеп, кара язмышка дучар булып, бу җырны бу даладан аерсалар, кемнәр аерса? Аллаһ Тәгаләме? Әстәгъфируллаһ. Аерса дип әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгаләгә ни өчен кирәк Нугайны даласыннан, җырны даладан, даланы җырдан аерырга? Айдалалар тулы мөмин мөселман, Нугайы, кыргызы, татары, болгары сибелгән. Бәс, далага Худайның бәддугасы һич тә төшмәс. Ни сәбәпле алайса, Мөхәммәдияр ирексездән кара каргыш төяп, кара язмышка дучар булып, бу җырны бу даладан аерсалар, дип уйлады соң. Уйның ахыры булай булырга тиеш иде. Кара каргыш тиеп, кара язмышка дучар булып, бу җырны бу даладан аерсалар, җыр да, дала да һәлак булачак. Дала урын күчмәс, әмма бу җырдан башка ул үзгәрәчәк. Сагыштан, җырны юксынудан дала җансыз калачак. Җыр һич шиксез бетәчәк. Бу җырны даладан битәр шәһәрдә җырлап буламы? Бу җырны таш дивар эчендә тыңлап буламы? Шәһәр халкы түземсез бит ул, ашыга, кабалана бит ул. Мондый озын, көчле тавышлы бу җырны алар бина эчендә җырлый да, тыңлап та утыра алмаячаклар. Шулай. Бу хакыйкать. Әмма нигә соң, ни сәбәпле Әмир Нугай тукымы Хаҗи Тарханга, Хаҗи Тарханнан Кырымга күчә? Дөрес, мәрхүм Таргынның угылы Кыршак Ыланга Нугайда калырга һич тә ярамый. Кыршак ялгыз, нәсәпсез. Дала бүресе Исмәгыйль Мирза аңа һич көн күрсәтмәс иде. Дустының барыбер Дилазар Мирзаның үчен алыр иде. Һичшиксез ул әле ныгып җитмәгән Кылынтайның башын ашаган булыр иде. Мөхәммәдияр аны үз химаясына алып дөрес эшләде. Хаҗи Тархан аша Кырымга, Кырымнан ихтимал Казанга алып кайтыр. Аякка бастырыр, кеше итәр, бәлки Кыршак Ылан бәк дәрәҗәсенә үк күтәрелер. Бусы да шулай. Ә менә ни өчен соң Нугай йортның байтак мирзалары изге даланы ташлап Кырымга күчә? Хәүфлеме соң ул күчеш? Әллә мәслихәтме? Ватылган бөек көзге Жучи урдасының иң улы кыйпылчыгы Нугай йортыннан халык нигә кача? Кырым йортына да бал сөртеп куймаганнардыр лабаса. Кайсысыдыр Казан бәге булырга хыяллана. Мәскәүгә сыйынучы мирзалар артканнан арта. Дөресен генә әйткәндә, Казан үзе дә бик мөшкил хәлдә. Казанның үз бәкләре дә Мәскәү ягына карый. Мөхәммәдияр бу хакта күп уйлады. Бүгенге Нугай йортындагы таркаулыкны ул башта гади генә аңлатып караган иде. Хакыйкать нәкъ менә шуннан гыйбарәт иде. Картайган Әмир Муса инде чынлыкта исә баш түгел, аның кулыннан кылыч төшкән.
астыннан ияр киткән, карышкысын да күтәрә алмас, тәхетендә терәүсез утыра алмас булган 100 яшәр картның уллары инде аталары үлмәс борын ук мал бүлешә башлаган. Сарай малын һәркем үз дигәнчә аерып куйган. Нугай йортын, борынгы маңгыт илен туракларга да пычак кайрап куйган иде. Алтын тәхет кыйпылчыкларының Казан, Кырым, Нугай, Хаҗи Тархан, Себер ханлыкларының айрым йорт, айрым дәүләт булуы әле ул кадәр ваклану булмаган икән. Айрым дәүләт булуы әле ул кадәр ваклану булмаган икән. Ә менә һәр ханлыкны янә тагын да ваграк кыйпылчыкларга бүлү ату, якын киләчәктә котылгысыз олуг бер гарасат, кире кайтара алмаслык җиңелү алып киләчәген белүче юк иде кебек. Һәркем үзенең вак мәнфәгате турысында уйлый башлады. Ханнар, әмирләр, мирзалар арасында ата үтереп тәхет яулау, туган суеп түрә булу тарихта булмаган нәрсә түгел. Алтын Урда көзгесе ватылыр алдыннан бу яман үрнәк кылыкны Жанбас Бирдебәк башлап шушы гадәт Казанга, Кырымга, Нугайга дәхи үзбаш бүтән халыкларга да йокты. Татар барда хәтәр бар, дип борынгылар тикмәгә генә әйтмәгәндер. Соңра хәтәр бар җирдә татар булачак. Әмма үзара кан кыйышны халыкның үз холкыннан килә, дип ансат кына аңлатып булса да, мал бүлү, олос бүлү, тәхет бүлү бу низахларга сәбәп түгел. Бары тик сылтау гына. Эшнең асылы тирәндәрәк ята. Сәбәпне киңлектән дә эзләргә кирәктер. Үзара талаш илнең буынын сыйыклата, нигезен какшата. Ханнар талашканда кара халыкның йоны тетелә. Күршеләр, дошманнар, кайчандыр җиңелгәннәр менә шушы нәрсәне бик яхшы аңлап эш йөртә башлаганнарын сизенде остаз. Күңеле белән сизенде, асылына бүген генә иреште. Исмәгыйль Мирза турында уйлана торгач, ул гаять пушаманлык гыманнар, фаразлар куйлыгына кереп адаша язды. Муса казый балалары арасындагы низах шушы фитнә хылыклы Исмай Мирза аркасында чыга килде. Җыйрык кашлы, төксе чырайлы бу кеше сабый чакта ук астыртын көнчел иде. Кузна уйнаганда да ул отылса, сугыша, оттырган кузналарын кире тартып ала. Хәрәмләп ота. Хәрәме тотылса, тагын сугыша. Отып алган шәмәйләрен киридән оттырганчы дип, күлмәк итәгенә тутырып уенны ташлап кача. Кузналарын ул берәр кыйммәтле нәрсәгә алмаша. Пәке, хәнҗәр, ук башагы аның иң яратып алмаша торган әйберләре. Үз янына ул кирәкле мирзаларны җыйды. Нәселсезрәк ру җәйләүләренә барымта чабып, куй, җылкы куып алып кайта. Аннары аларны Сарайшык базарында чит ил сәүдәгәрләренә сата. Муса түрә аның бу сабый бала уеннарына игътибар итмәде. Яратты ул төпчеген сабыйын Исмәгыйль Мирзаны. Шәйх Мамай белән Юсуфны ул сабырлыклары өчен сөйсә, Исмәгыйльне тынгысыз, үҗәт булганлыгына күрә яраткандыр. Әмма Исмәгыйльнең сабыйлык уеннары барымта-карымта, кан кыюга кадәр үсеп җиткәч, төпчекне тәрбия кылырга соң икәнен Муса казый үлем түшәгенә аугач кына аңлады. Исмәгыйльгә ул сабый чагында яратып сөеп кенә алмаз кушаматы таккан иде. Янәсе, алмаз ташыдай каты таза булып үссен бала. Фәрештәнең амин дигән чагына туры килгәндер ахырсы. Уены шыны белән Исмәгыйль каты куллы, кырыс холыклы, үч алыр, ашу саклар бер фитнәби булып үсте. Әмма халыкта Исмәгыйль исеме дә алмаз кушаматы да йөрүмсәк булмады. Шайра көлә белмәгәне өчендер ахырсы, алмаз Йылмаймаска әверелде. Әнә шул Йылмаймас Мирза кытыртыгы белән Дилазарныкылар таргынга барымта чабып, карымта үче кертеп, олы бер нәселнең тамырын корытты. Кырчак улан Нугайда калса, һич шик юк ки, Дилазар балалары оннан карымта кайтарачак. Йылмаймас Мирза үзе булмаса башка берәүне кырчакка өстерәчәк иде. Китәргә кирәк таргын тукымының соңгы бөртеге Кылынтай Мирзага, Хаҗи Тарханга. Анда лотыф күрмәсә, Кырымга, янә дә Казанга китәргә кирәк. Бер кырчак улан гына түгел,
Жейләү даланың шын хужалары Санай мирза да, Аппак мирза да күш булып, Нугай сарайшыгын ташлап китеп бара. Бөек күченешкә карап, моңлана Мөхәммәдияр. Моңланмый, сызлана ул. Бер авыкка гына бу халык Исмәгыйль мирза фитнәсеннән качып котылыр. Ләкин алга таба аларны ни көтә? Йылмаймас мирза кебекләр Хаҗи Тарханда да, Кырымда да юкмыни? Шул ук Йылмаймас мирзаның кулы Хаҗи Тарханга, Кырымга да җитмәсме? Исмәгыйль мирзаның Мәскәү шымчысы Филапи Монах белән булган яшертен-пышыртын күрешүләре, Йылмаймас мирза Исмәгыйльнең кыска көпшәле утчагары белән мактануы ай-һай тирән фәлсәфәгә тарта күңелне. Туймас күз Исмәгыйль мирза атасын җирләп кайтканда ук агаларына сүз катты. Аның уенча, Муса ата олысларны гадел бүлмәгән. Имеш, аңа Исмәгыйль мирзага Җидесу олысыннан да, Казан вилаятыннан да, Җим урдасыннан да, Бүзән буеннан да өлеш чыгарга тиеш булган. Бу инде турыдан-туры Юсуф мирза белән Шәйх Мамай түрәгә янау. Мал җир таләп итү кебек иде. Абыйлары Исмәгыйль мирзаның бу сүзләрен элеккеге гадәтенең галәмәте генә дип бик нык ялгыштылар. Исмәгыйль мирза моны чынлап әйтте. 8 абыйсына да бер юлы янарга ничек йөрәге җитә аның. Агалары берләшсә, бу малай Йылмаймас мирза Исмәгыйльнең йон бөртеге дә калмаячак бит. Шунда икән шул хикмәт. Берләшсәләр. Ә борынгы татардан азган Нугай мангыт йортында фитнәгә, олы дошманга каршы берләшү булмаячак. Остаз Мөхәммәдиярга Аллаһы Тәгалә озын гомер биргән. Ул үз гомерендә бар уйларының да дөрес булганлыгын күрер. Тора-бара ачыкланыр ки, Идегәй әмирнең улы Норадын, аның улы Ваккас, аның улы Муса казый, Муса казый баласы Исмәгыйль мирза агаларыннан җир даулап әйткән чагында үз көченә генә таянмаган. Аның Мәскәү падишасы Василий белән яшертен килешүе булган. Мөселман кыяфәтенә кереп, урыс сәүдәгәрләренә ияреп килгән Филапи Монах биргән затлы утчагар мылтык әнә шул яшерен вәгъдәләшү билгесе булган. Урыс сәүдәгәрләренең Исмәгыйль мирза ярлыгын тотып, 500 баш иң яхшы җылкы көтүен куып алып китүе дә гадәти сәүдә генә түгел. Мәскәүгә Исмәгыйль мирзадан бүләк булган икән. Ул атлар Исмәгыйль мирзаныкы булмаенча, Юсуф җәйләүеннән куып кайткан хәрәм мал икәнлеге беленде. Олысның мөхтәбәр кешеләре Йылмаймас мирза Исмәгыйльгә бу эшләр өчен үгет-насихат биреп тә карадылар. Тик ул аларны түгел, Борнаш Сәйит сүзендә колагына элмәде. Аларның үгете шулай бушлыкта асылынып калды. Тик үгетләүчеләр генә шул килеш калмады. Кайсысының йорты көлгә әйләнде, кайсы берсенең җылкыларын кемдер барымтага куды, кайсысының кышлауга өеп куйган пешән искертләре утырып янды. Ут салучыны да, барымтага җылкы куучыны да тота алмадылар. Бу Йылмаймас мирза Исмәгыйль эше дигән имеш-мимешләр йөрде йөрүен, әмма фитнәчегә төртеп күрсәтергә җөрьәт итмәделәр. Бу вакыйгалардан соң 30-35 еллар узгачтын Мөхәммәдияр шаккатып әйтер. Нугай иленең тамырын корытучы шул фитнә би Исмәгыйль мирза дияр. Гаҗәп, 8 ир кардәш, куәтле туганнар, һәр берсе 50 мең кылычлы гаскәре булып та, һәр урда бер юлы 5 мең казан асып бәйрәм итә торган бу халык, җанбыз Исмәгыйль мирза кебек бәндәләре булмаса, кыллыкка төшәр идемени? Чыннан да, борынгы мангыт йортын инде тагын да ваклаудан тотып калырлык көч, бәлки, булмагандыр. Муса казый вафаты белән йорт эче низах гауга белән тулды. Бу Исмәгыйль мирзаның кылмышлары Нугай йорты, Хаҗи Тархан йорты, Казан йорты башына гына түгел, абыйлары башына гына да түгел, үз башына да афәт чакыру булган икән. Бишара Борнаш Сәйиткә яшь мирза Исмәгыйльне игә китерерлек көч каян килсен икән? Беренчедән, Борнаш Сәйит Сәйитләрнең иң ялкавы, дин гыйлемендә дә катып калган бер бәндә. Аның сәйитлеге дә шикле, шалмасы да яшел түгел, кулындагы сәйитлек галәмәте, карышкасы да артыш түгел,
Гап-гади шыршы таягы булып, бизәлеше дә көтүченең шыбыркы сабыннан әллә ни артык түгел иде. Бу бер Борнаш Сәйиткә генә хас нәрсә түгел. Хәтта Казан сәйитләренең дә сәйитлекләре, ягъни нәсел-нәсәбенең Мөхәммәд пәйгамбәрнең кызы Фатимадан килгәнлеге шактый сыек буынлы шәҗәрә икәнлеге һәр кемгә мәгълүм иде. Ләкин ханнар, бәкләр, морзалар моны белмәгәнгә салышалар. Сәйитләр шын сәйит булмаса ни булган? Аннан дөнья җимерелмәс. Әһле исламны җир упмас дигәндәй, түрәләр дин эшләренә тыкшынмауны хуп күрә. Ә дин әһелләре сәйит, тәхет сарай эшләрендә үҗәтләнә башласа, мөэмин мөселман хан сәйитнең башын гәүдәсеннән аерырга да күп сорамый. Казан ханлыгында әле ярый. Монда шәйх-ил-исламнары да, сәйитләре дә, муллалары да шәргы шәриф хәятын саф сакларга тырыша. Ни гаҗәп, ислам дине Болгар Казанда борын-борыннан куәтле булган. Ә дала эченә кергән саен ислам көче сыйгая, тәэсир көче зәгыйфләнә барган. Мәҗүсилектән исламга бихисап халык күчкән. Әмма мәҗүси чактагы гадәтләрен ташламаган. Кайсы берсе мәҗүсилеккә кире кайткан, кайсысы исламга мәҗүси юлаларын катнаштырып, ни саф мөселман, ни саф мәҗүси булмаган ярым йорты дин тота башлаган. Кышлау шәһәрләрендә генә мәчет булып, елның 8 айын җәйләүдә күчеп йөрүче кара халыкны саф дин урабрак үткән ахрысы. Исламны бузганчы мәҗүси булып калу иң яхшысы да бит юк исә. Әмма ярым йорты муллалар алдында мөэмин мөселманга дога кылган булып та, муллалар күрмәгәндә борынгы балбал, таш сыннарга барып, корбан шалып, мәҗүси бәйрәмнәрен үткәрү монда гадәти хәл саналган. Хәтта Борнаш Сәйит үзе дә таш түбәдәге таш балбал янында яшертен корбан шалып, куйның канын туфракка сибә-сибә, мәҗүси таш сынга табынып кайткалы икән дигән хәбәрләр бар. Мулла түгел, Сәйит, Сәйит түгел Алла үзе каргаса да, Исмәгыйль Мирза бәддугадан һич курыкмый иде. Ул кыямәттән соң оҗмах та көтми шикелле. Шуңа күрә ул үзен даладагыдай иркен хис итә. Ул агалары, атасы, борынгы бабалары алдында да азат. Ул мутлакан ирекле ир иде. Хәмер эчү, хәрәм ризык җыю, кеше күз яшен түктерү аның өчен бер ни түгел. Ул динсезлектән күчкән вә дәхи шулай динсез булып, мөртәд булып яшәячәген нык белә иде. Бәс Борнаш Сәйитнең инаныр-инанмас сөйләгән вәгазы Йылмаймас Мирза Исмәгыйль өчен дала җиле кебек кенә узып китте. Бәддугамнан курык, и Исмәгыйль Мирза, дигәч, Йылмаймас зәһәр йылмайып: Борнаш мулла, синең бәддугаң миңа төшмәс. Син үзең шәригать бозучы. Төннәрен кашып, таш түбәгә барганыңны үзем күрдем. Яман арба юл бозар, яман мулла дин бозар, дип кенә Сәйитнең авызын томалаган икән. Борынгы мангыт йорты Нугай хан урдасы Идегәй баба вилаятының кире җыелмас булып таркала башлавында бер Исмәгыйль фитнәби генә сәбәпче түгелдер, әлбәттә. Исмәгыйль Мирза мөхит баласы. Аны кемдер шулай үстергән. Сарайчыктагы Нугай йорттагы исламның саф булмаганын гына да сәбәпнең иң беренчесе дип булмастыр. Бер ата балаларының үзара кан дошманга әверелүенә мал, җир, тәхет, мирас бүлешү сәбәп була. Бу гадәт ислам мәмләкәтләрендә генә түгел, башка диндәге патша балалары арасында да бар. Әмма Алтын сарайның тарихында үз туганының мәйтенә басып түргә менү каян килә? Бу яман шир Алтын Урда балалары Нугайга, Хаҗи Тархан, Кырым, Казанга йыкканлыгын ничек аңларга? Байтак гомерләр узгач кына Мөхәммәдияр бу сорауына җавапны табар. Табар да гаять зур җинаят кылган җанбаздай куркып, як-ягына караныр. Янәсе, аның гынахлы уен берәрсе ишетмәдеме? Әгәр дә ул ачышны, әлеге сорауга табылган җавапны ком шүлендә япа-ялгыз килеш пышылдасаң да, билләһи барыбер кем дә булса ишетер. Дөньяга мәгълүм булыр кебек иде.
Шул көннән соң Мөхәммәдъяр үз ихтияры илә бу турыда уйламаска, ул уй башка искәрмәстән килеп төшсә, кире куарга тырышты. Бу җавапны җәмәгате мөслимин белсә, Мөхәммәдъярны алар кыяга кадаклаячаклар. Ә теге фикер ачуы чыккан бал кортыдай һаман килә дә баш эчендә әйләнә, төшкә керә. Аның бу яшерен куркыныч уен Корчак улан сизмәдеме дигәндәй, остаз шәкертенә карап алды. Юк икән, Корчак ат алмаштыра иде. Дин әһелләренең бөек фикерлеләре белән бихисап музакара кылган хаҗи ул. Казанның буйырган сәете белән Сарайчыкның Борнаш сәете ул галимнәр янында шыр надан булып күренер иде. Хак. Әмма шул галимнәр дә мөселман арасындагы ызгыш сугышның асылына төшенә алмады. Дөрес, шигылар мәзһәбе белән сөнниләр мәзһәбе арасындагы мәңге бетмәс дошманлыкның киләсе гасырларда кушаман хәтәр кырылышка китерәчәген күпләр юрап әйтә килде. Буддачылар белән мөселман дуслаша ала, христиан, яһүд белән дә кыз бирешеп, килен төшереп яшәү табигый. Ә менә бер динле шигылар белән сөнниләр кыямәткә хәтле сугышачак. Бусы да хак. Бу хакта ачыкча язылган ки, Исламиятны эштән черетеп таркатмак өчен беренче фитнәне чыгарган беренче бәндә яһуди Ямани Габдуллах бине Сәбәдер. Хак мөселман булган әһле сөннәткә каршы шигый фиркасын куручы шул мәлгундер. Имеш, Мөхәммәд пәйгамбәр кызы Фатиманың ире Гали тукымы да имамлыкка хукуклы дип шигылар сөнниләргә каршы сугыш башлаган. Менә шушы ике мәзһәб бер динле халык арасында дошманлык тараткан. Бу да аңлашыла. Ә менә бер мәзһәптәге мөселманнар арасына кардәш диндәш канын агызу каян кергән? Монысына җавапны берәү дә эзләми кебек. Мөхәммәдъярның моңа җавабы әзер. Хак диндәге мөселман ханның 4 хатын алып торуын шәригать хуплый. Ихтимал, нәсел үрчетү өчен бу бик отышлы йоладыр. Ләкин, әдәми затлар арасында бу канун яшәсә дә, үрчем мул булса да, моның кире нәтиҗәле имәнгеш ягы бар. Бу үрчемне тыя торган үрчем. Ягъни, бер атадан, күп анадан туган бихисап балалар күп очракта бер-берсенә дошман булып үсәләр. Алар хәтта үз арагына түгел, ата белән дә низахка керәләр. Түрәләр тарихи гадәт буенча хатынны төрле патшалыктан, хәтта төрле диндәге халыктан алырга мәҗбүр булганнар. Янәсе, кияүләшү, туганлашу, кодалашу һәр ике ил өчен дә файдалы. Менә шушы файданың ил өчен, халык өчен никадәр зыян зәхмәткә сылтау булачагы турында гына уйларга вакыт җитми. Көндәш хатыннар берсен-берсе сөймәсә, көндәш баласын килендәш сөярме? Ханның иң яраткан хатыны була. Яраткан хатынның баласын да ул аерыбрак сөя. Аерыбрак бүләкли, менә бу хәл бүтән балаларда кимсенү хисе уята, көнчелек уята, нәфрәт тәрбия кыла һәм үч алу теләген үстерә. Бәлигъ булгач, бер ата балалары арасында рәхимсез көрәш башлана. Бу көрәшкә сабыйның анасы үз сабыйының өлешен кайрып алу өчен катнаша. Һәр ана үз ырыуы гадәтләрен баласына сеңдереп, үз халкының бишек көен көйләячәк. Килен Казаннан булса, аның улы Казанга тартылачак. Килен Мәскәүдән булса, һичшиксез аның улы Мәскәү яклы булачак. Бер дә гаҗәп түгел. Жан тартмаса, кан тарта ич. Менә шушы низахлар чит дошманнарга каршы көрәшне киметә, хәтта бөтенләй туктата, илне хәлсезләндерә, йорттагы бәрәкәтне бетерә. Шушы үзара талаш чит дошманнарга бик зур сөенеч булып, туганнарны тагын да дошманлаштырыр өчен чит патшалар я бер якны яклап, я икенчесенә күчеп, булай да таркау илне бута бетерәләр. Этләр талашканда хуҗага кызык шул. Күп хатынлылык, төрле анадан туган бер ата балалары илне какшатты, ханлыкларны әлсерәтте. Хәзер мөселман илләрен сугышмыйча да алып булыр кебек. Менә шушы имәнгеч фикердән куркып каушап калды Мөхәммәдъяр.
Бір-бірсен инкар итә торган бу сафсатаны башыннан куарга теләп, ул тамагы кышытмаса да юри ютәлләргә тотынды. Корчак моны үзенчә аңлады. Хәзер, диде улан. Шәй хәстәрлибез. Мөхәммәдияр өчен бу сүз авыр уйлардан котылу шарасы иде. Ул арада кәрван ялга туктады. Димәк, алар Комратбай кыесына җиткәннәр икән. Мөхәммәдияр кашырдан төшеп, тирә-юньгә каранып алды. Юлаучылар кыены сырып алган. Даланың иң кирәк урынына, 7 юл шатына кые казыткан Комратбай рухына багышлап, дога укучылар да бар иде. Комратбай мәрхүмне Мөхәммәдияр яхшы белә иде. Хәтта бер мәҗлестә бергә утырганы да булды. Кызык адәм иде ул Комратбай. Күңел ачу остасы, шәрәпне максат иткән кызмаша ир заманында җирне селкетте. Кунак чакыру, кунакка йөрү аның төп мәсләге иде кебек. Атасыннан калган малны рәхәтләнеп туздырды, типтерде. Әмма мал үрчетү, мөлкәтне арттыру турында ул башына да китерми иде ахрысы. Ата малы төкәнде, исән калган аяклы малларын мур кырды. Дуслары мәҗлестәшләр таралды. Картая башлагач, үлем шаукымы кагылгач, Комратка бетмәс ютәл хастасы ябышкан дип сөйләделәр. Тормыш кичмешенең асылын ул яхшы аңлады. Әмма яңадан башларга соң иде инде. Яман шир үпкәсе белән бугазын ширетә барганда, ул соңгы атын, затлы кылычын, йөзек балдакларын сатып, кые казытты. Кые әзер булгач, бик ныгышып, сәрхуш булып кые янына килә дә, бер йотым суын эчкәч, йыгылып та үлә. Шулай сөйли халык. Кыйдан 100 адымдагы түгәрәк мәрмәр аның кабер ташы имеш. Ата белән улан баш таш янына килде. Чынлап та ул Комратбай кабереме? Диде кырчак улан. Ихтимал, диде аксакал. Ләкин ташка исем уелмаган. Имеш, үлем сырхавы якасыннан алгач, ул ташка бу сүзләрне чыгып язган. Коръәннән сүрә дә, Аллаһка ялваруда түгел, 4 юллык рубагы язылган иде анда. Гомер буе җыглап яшь түксәмдә, хәсрәт дәрьяларым тулмаган. Изге атадин туган ир балалар, нәшүн генә изге булмаган. Дала чүлдәге һәр кыйның исеме бар. Аның турында риваят бар. Михрибанлы, юмарт, изге адәмнәр генә кые казыта ди халык. Комратбайны да юл йөрүчеләр инде изге саный. Аңа атап Коръән чыга, дәрвишләр, кәрванчылар аңа рәхмәт укый, каберен карап, чәчәк утыртып торалар. Гомер буе шәрәп кулы булып, мутлык мөхитендә яшәп, бер кые казытып, изгеләр сафына басып буламыни? Була күрәсең. Онытмый бит халык аның исемен. 7 юлдан 7 кәрван килсә, бер көн алдан Комратбайның исемен телдән төшерми. Әнә, аның рухына намаз укыганнан соң, юлчылар оя-оя, ру-ру учак киретәләр. Кышкырыш, шау-шу башлана, шат авазлар яңгырый, көлешәләр, сөйләшәләр, кемдер кылкубыз шиертә башлый, ярдән арынган атлар кешнәшә, ишәкләр кышкыра. Дияләр генә гамсез горур басып, бетмәс төкәнмәс сагызларын чәйни. Атакай дәрвиш кырчак уланны җибәреп, кайгылы Хәсәнне чәйгә чакырды. Ой Аллах, диде кайгылы Хәсән. Зифа буйлы яшь улан, әйтәем сиңа үләң, синдәй батыр мирзадан, Дилазар мөртәткә сабак угыткан таргын углы Кылынтайдан чәйшү көтелмәгән бәрәкәт. Табын янында 2 остаз очрашты. Яше 40-тан узганга 5 былтыр гына булса да, инде чал сакал саналган карт баба аталган Мөхәммәдияр белән Казан иленең иң улуг шагыйре вә шиксез Нугай йортының иң мәшһүр җыручысы яшәгәне чирек гасыр гына булса да, инде улуг остаз атын яулаган Нугай шагыйре кайгылы Хәсән табынга утырдылар.
Бақсаң, дала буйлап күченүче Нугай мөселманнарының Сарайшык аша Хаҗи Тарханга ефәк, мамык илтүче базаркәннәренең, илче килшеләрнең бергә кое янына җыелып, казан асу, төн уздыру дала өчен гадәти бер хәл. Барысы да күнегелгәнчә. 1000 ел элек тә кое янындагы бу кайнаш нәкъ шушылай булгандыр. Бүгендә маллар эшерелгәч, тамаклар ялгангач, тирмәләр, юл чатырлар янында уеннар, җыру әйтеш, вакыйгалар сөйләш башлана. Бу кыска вакытлы ял үзенә күрә җыенга әверелә. Гап-гади дала хәяты. Әмма Кумратбай ясаткан кое янындагы бу җыенның гасырларга бер генә була торган бер сыйфатын берәү дә сизенмәде кебек. Сәүдәгәрләр мал-туар илтә, сату алу турында өзлексез уйлана. Илен куеп казак киткән ир-егетләр берәр патшага ялланып, сугышларда батыр чыгып, үлҗә-калҗа, ганимәт-галәмәт җыеп, көн күрергә хыяллана. Янып беткән кизәкнең көлгә качкан күренер-күренмәс ялкынына текәлгән килеш, Мөхәммәдияр белән кайгылы Хәсән озак кына сүзсез утырдылар. Дин кардәш, кан кардәш, тарих кардәш бер халыкның, Нугай татарның ике бөек улы төнге дала уртасында сүнеп барган учакка карап, ни уйлаганын күченүчеләр башкайларына да китерә алмас иде. Ватылган көзгенең һәр кыйпылчыгын ябыштырырга теләүче бу шагыйрьләрнең изге күңеле, сизгер күңеле күп еллар алга карый шул. Карый да, елмаясы урында җылый, көләсе урында сыкрый ыңгыраша. Алар икесе дә төгәл белә, фаҗигагә дучар будала. Кара язмыш басачак бу йортны. Ләкин икесе дә үзләренең ялгышуын тели. Өмет чаткысы күренсә, шул чаткыны якын итәргә тырышып, яшәүдән ваз кичмәенчә көрәшмәкче була. Мондый аяныш хәлгә юлыккан чагында чыга алмаслык тарлавыкка килеп капкач, бишара бәндә язмышын бер Аллага тапшыра. Мөхәммәдиярның да, кайгылы Хәсәннең дә андый чаклары күп булды. Сакланганны саклармын дигән Алла. Бәс, тик ятмаска кирәк. Исмәгыйль Мирзадан качып китешем, диде кайгылы Хәсән. Үз йортымны, туган даламны ташлап, байгыш булдым, ата. Халык белми, халык күрми, агалары да әлегә сизенми. Ул иблис. Үз йортында гына шулай мәсләксез булса, бер генә бәла булыр иде. Ул Хаҗи Тархан, Казан, Кырым эчендә афат чыгармагае, ата. Җәйләүемнән, кышлауымнан мине шул куптарды. Җыруым белән мин халыкны уятырга тиеш, ата. Син әйткән бөек көзге кыйпылчыкларын ябыштырып җыю ул изге теләк. Суфиларча кырыс уйласак, кайгылы Хәсән гел бер төрле салмак тавыш белән сөйләгән җиреннән кинәт тынып калды. Ул сүзләрен Мөхәммәдияр колагына атап түгел, кайнар көлгә баккан килеш үз алдына, үзенә сөйләгәндәй әйтте. Әмма бу урынга җиткәч кинәт төртелде. Ул сабыр гына тыңлаучы Атакай дәрвишкә күтәрелеп карады. Бу фикерне мин бүтәннәргә әйтергә шүрлим, ата. Сиңа гына сөйлим. Ватык көзгене җыеп булмас. Мөхәммәдияр дәшмәде. Дәвам итсен яшь остаз. Ул кайгылы Хәсәннең ни әйтәсен яхшы белә. Шыннан да, нәкъ ул көткән сүзләрне әйтә Хәсән. Безнең максудыбыз, ата, вак кисәкләр тагы да вагракка уалмасын дип кайгыру. Кайгылы Хәсән хак сөйли шул. Әтәшләнә ханнар, ата-бабаларының батырлыгы белән дошманнарын өркетмәк булалар. Янәсе алар Шыңгыз, Батый тукымы, имеш, бабаларыбыз кайчандыр 7 иклимне тетрәткән мәшһүр әдәмнәр булган. Шулайдыр, әмма йолкыш бер ата песинең мин арыслан нәселеннән дип мырлавы аяныч елмаю чыгара. Шиллә эсесеннән әлсерәгән табигать авыр сулый. Маллар ял итә. Әдәмнәр дә инде күптән тирмәләргә кереп ятты.
Тик ике шагыйрь, бер халыкның ике бөек шагыйре генә хәлсезләнгән учак янында утыра. Бу тарихи бер утырышны алар еллар, дистә еллар узгачта онытмаслар. Чөнки аларның иңендә халык тәкъдире. Ханнар ни кыла икән бу вакытта? Бәклеген ташлап сарайдан сөрелгән Мөхәммәдъяр, мирзалыгын салып, даласыннан качарга мәҗбүр кайгылы Хәсән ил язмышын иңнәрендә тотып, илдән илгә күчеп, койрыклы йолдыздай афәт киләчәген хәбәр итеп йөргәндә, түрәләр нишли икән? Казан сараенда Мөхәммәд Әмин хан эт кебек ыңгырашып, әҗәле белән тартыша. Сарайшыкта Шәйх Мамай бәк тәхеткә утырганын бәйрәм итә. Исмәгыйль мирза агаларын узып, тәхеткә утырырга әзерләнә. Хаҗи Тарханда Касай хан Кырымны таларга җыена. Бакча сарайда Мөхәммәд Гәрәй Мәскәүне яуларга хыяллана. Ә Мәскәү нишли? Мәскәү ныгый, Мәскәү үсә. Мәскәү ашык сөякләре белән кузна уйнагандай ханнарны бер рәткә тезеп, берәм-берәм шуқып, аударып тора. Юл тулы Мәскәү шымчылары. Казан, Кырым, Нугай чит илгә сәүдәгәр юлласа, сабый татар бары тик кунак кына. Илче багышласа, ул илче бары тик илче сыйфатында гына була. Ә Мәскәүдән ханлыкларга җибәрелгән сәүдәгәр ул шымчы, кунак, жасус. Илче булса, ул бүләк санак белән үзенә кирәкле комагай жүнсез мирзаларны, бәкләрне, хәтта ханнарны, сәйитләрне сатып алучы була. Сокланырлык дәрәҗәдә эш йөртә белә ул халык. Астан да, өстән дә йөзәргә өйрәнеп килә. Урыс түрәләре динне ныгыта, калгаларны ныгыта, вак кенәзләрне бер йодрыкка туплый. Ә татарның олы ханлыклары вак улысларга бүленә бара. Бер-берсеннән айырыла бара. Мәскәү куласасы әйләнгән сайын тәгәрмәч ныгый гына бара. Ханнар тәгәрмәче ни кадәр кызу әйләнсә, шул кадәр нык какшый, тугымы тишелә, кигиләре читкә атыла. Тугым тишелгәнче атны туктатып, тәгәрмәчеңне салдыр, кигиләреңне ныгыт, шәкүшкәңне алмаштыр. Юк, татарга җилдәй тиз шабарга кирәк. Арба кырылганчы, атны яндырганчы шабарга кирәк. Вакытлар узгач, ике шагыйрь ике җирдә үтерелгәч, бөек көзгенең иң вак кыйпылчыклары да онга үрелгәч, исән калганнар аңларлар, түрәләр дә, халык та аңлар. Калган пускан кара халык һәр ике шагыйрьнең дә әсәрләрен күтәреп, булган бит бөек шәхесләр дип йөрер. Шунысын гына үзләре ачыклый алмас. Мактанышмы бу, әллә аянышмы? Мактаныш дияр идең, шагыйрьнең сүзен санга сукмаган халык ни өчен сөенергә тиеш? Аяныш каргыш дияр идең, изге юлда үзен корбан иткәнне нигә сүгәргә? Алкыш белән каргыш икесе бергәдер ахрысы. Шул чак дөнья купты. Этләр дәррәү өрә башлады. Кәрнәйлар үкерергә тотынды, дөм-дөмбакка каты бәрәләр иде. Тыны капланган кыршагылан шабы бузды. Аның «Кытай кәрваны якынлаша, шиннар килә!» дигәне ишетелеп калды. Кайгылы Хәсән белән Мөхәммәдъяр остаз һич ни булмагандай урыннарында калдылар. Бу хәбәр аларга әллә ни зур яңалык түгел иде ахрысы. Исен киткән иске шикмәнгә Кытай кәрваны килә имеш. Алар сарайчык аша элек Казанга бөек җәрминкәгә йөри иде ләбаса. Мөхәммәдъяр чин сәүдәгәрләрен Казанда да, Хаҗи Тарханда да күп күрде. Алар кәгазь, ефәк, ташаяк, дару белән сату итә. Ике шагыйрьнең дә сәүдәгәрләр белән алыш-биреше юк, ә юлаучыларга әйбер алмашу бик тә кирәк. Бу карван җәрминкәдән кайтып килә иде. Нугайлар карван каршына чыктылар. Калганнары кыйдан су алып, ялгашка сала башлады. Чин карваны өчен түгәрәк урын хәстәрләргә тотындылар. Олыраклар карван хуҗасын хөрмәтләп каршы барып алды. Малай-шалай уланнар арыган карванчыларга ярдәм итешеп, йөк шишешеп, ат дия эшерешеп йөрде. Көтелмәгән бәйрәм иде бу. Үз казаннарын асканчы, кибеккән юлчыларны төркемләп
шәйгә чакырыш китте. Мөхәммәдъяр сүнеп бетә язган ушакка бер-ике кизәк ташлап, казанга су салды. Кырша гылан чатыр янына буш кайтмады. Ул кәрванбаш белән бер Кытай кешесен шәйгә алып килде. Хәер, аларның икесен дә чин әдәмнәре дип уйлаган иде Мөхәммәдъяр. Әмма кабатлап кәрванбашка карагач, күңеленә беркетеп куйды. Кәрванбаш тел кардәш булырга тиеш. Тел кардәш дигәне яңгыратып сәлам бирде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, диде. Сәлам алышкач, хәл-әхвәлләр сорашу башланды. Кәрванбаш тел кардәш, дин кардәш дигәндәй, ул шатнатып торып төркичә сөйләшә башлады. Яшым 50-гә якынайды, кардәшләр, диде Кәрванбаш. Бу юлны 62-нче тапкыр узам. Тарих 852-дә атам белән Казанга бөек җәрминкәгә бардым. Я кабир, дөнья базарларын мин аз йөрмәдем. Казан җәрминкәсе яхшыларының яхшысы булды. Менә 10 ел урысларга йөрибез. Ул вакытта Мөхәммәд Әмин хан насип ителмеш иде, диде Мөхәммәдъяр. Әҗем хан, диде Кәрванбаш. Сезләр беләләрме? Казан ханым Мөхәммәд Әминнең кушым аты ни өчен әҗемдер? Мәгълүмдер ки, диде кайгылы Хәсән. Мөхәммәд Әмин ханның кынысында фарсы хәнҗәре, 2 йөзле әҗем пычак. Һәм дә ки ул хәнҗәрне аңа минем атам җәрминкәгә килгәч һәдия иткән иде, диде кунак. Әҗем хан хәзер дә ул хәнҗәрне ташламый икән. Бүтәннәргә бүләк итми, үзе белән йөртә дип ишетәбез. Хак сүз сөйли Кәрванбаш. Мөхәммәдъяр буларның һәммәсендә үз күзләре белән күрде. Чин кәрваны Ханбулында Корайыш мәчетеннән аскы якта туктый иде. Һәр елны Кытайдан ефәк, таш аяк килә иде. Мөхәммәд Әмин тәхеткә утырганын бәйрәм итеп, Арча кырында да, Ханбулында да табыннар әзерләтте. Менә шунда Кытайларның берсе ханга гаҗәеп затлы хәнҗәр бүләк иткән иде. Мөхәммәдъярның уйлары үлем ястыгына егылган Әҗем хан турында түгел иде. Кәрванчылар белән сөйләшеп утырганда, ул бер сөальгә җавап эзләп изаланды. Ни өчен Чинның иң бай, иң олы кәрваны сарайчыкка туктамый? Сәүдә кайнаган Хаҗи Тарханга да борылып керми. Туп-туры урысларга китә. Баксаң, ефәк, ташаяк, кәгазь бу калаларда да яхшы үтә. Бу аз сүзле Кытай белән күп сүзле тел кардәштән сорасаң, туры җавап алырмын дип өметләнмә. Бөек кенәз белән килешү бар диярләр. Шулай да читләтеп булса да ул сүз башлады. Юлыгыз уңгандыр иншаллах, диде. Кәрван кешесе юлдашына күз сирпеп алды да, уңмады дисәм, көфер булыр, уңды дисәм, кул китәр, остаз, диде. Хәзер таманча бара алыш биреш, таманча. Ефәгегезнең бер үлчәме канчадыр, диде остаз. Элеккечә 10 аршыны 10 тиенме? Сәүдәгәр янә юлдашына бакты. Чыгымнар күп, юл газаплы, ефәкне 12 тиен ярымнан килештек, диде кунак. Ефәкнең бәғәсе күпкә арткан, таш аякта шактый күтәрелгән, кәгазьнең дә базары шәп икән. Юлаучылар моны ачлык, мур белән аңлаткан булдылар. Икенче көн таң салкынында 2 кәрван 2 якка аерылып юл сапты. Берсе ерак-ерак көнчыгышка, Кытайга, икенчесе Хаҗи Тарханга. Хаҗи Тарханның кара бистәсеннән ерак түгел чатыр корып, юлчылар ял иттеләр. Шәй эчеп, тамак ялгап алгач, остаз Кыршагыланны Мирзалар базарына юллады. Мәскәү сатучылары янында тор, товарларын сораш белеш, диде ул. Мирза базарда урыс сәүдәгәрләре Кытай ефәген күпкә арзан саталар икән. Таш аякта, кәгазьдә Кәрванбаш әйткәннән очсыз ди. Балта биреп шешле алу була түгелме соң бу? Сату алу эшендә сер хәйлә була ул. Әмма мондыйның булганы юк иде әле. Моны Мөхәммәдъяр бары тик шулай гына аңлата алды. Бай кәрваннарны Кытайдан килгәнендә, Иделдән килгәнендә Мәскәү үз янына туплый. Үзе кыйбатка алып, Нугай, Хаҗи Тарханда арзанга сатып, бу 2 ханлык түрәләрен үз ягына аударырга чамалый. Шамалап кына да калмый.
Аударып бара. Мөгаен Хаҗи Тархан түрәсе Касай ханның авызы колагындаdır. Нугай, Хаҗи Тархан, Кырымнар, Мәскәү белән сату итсә, Казан, Сибир, Бухара яклары авызларын ачып калачак. Вәссәлам вә каллам. Дөресен генә әйткәндә, Нугай Хаҗи Тархан мирзаларының соңгы буыны инде әллә кайчаннан бирле Мәскәүгә йөз борган халык. Алар гына түгел, Казанның иң гайрәтле бәкеләре дә Мәскәү химаясендә. Дуслыкта барышып яшәеш лазым, диде кайгылы Хәсән. Дуслыкта барышып яшәеш кирәк, диде остаз. Дуслыкта бирелгән кул кабала капкынына кысылып калмасмы? Капкынга эләккән бурсыкның аягы өзелә, шәрдәкләнә. Капкыннан кытылса да, бурсык мал була алмый. Ышкына алмаса, тиресе сунарчының аягында оек булачак. Юлчатырны сүтмичә генә сәфәр әсбапларын тирмә эчендә калдырып, алар өчәүләп базарга киттеләр. Урта базарны йөреп карап чыгарлык түгел иде. Рәте-рәте белән кызыл мал, буе-буе белән кылыч хәнҗәр базары тезелеп киткән. Җиләк-җимеш, икмәк сәүдәсе гөрли. Шәһәрдән читтәрәк җылкы, дия, сыер, куй саталар. Бер юлы әллә ничә телдә сөйләшәләр. Әрмән сатучылары, Һиндстан базаркәннәре, гарәпләр, грек-юнан илләреннән килгәннәр гөр киләләр. Франк, урысларны санап бетергесез. Мөхәммәдияр базарга керер алдыннан кайгылыга әйтте. Миңа остаз дип тә үз атым белән дә дәшмә, мин Атакай дәрвиш, диде. Кайгылы Хәсән гаҗәпсенеп остазга бакты. Бу караш ни өчен? Нигә син яшеренеп йөрисең? Казанның сарайдан куылган бөек шагыйре Хаҗи угылы Хаҗи Мөхәммәдияр ни өчен туганнары арасында пысып йөри? Дигән мәгънәне аңлата иде. Мәҗбүрмен, диде остаз. Хәзер жасуслар заманы. Һәр кәрванда шымчы бар. Кайгылы Хәсән карт остазның бу сүзләрен мантыйклап тикшереп тормады. Картлык галәмәте дип уйлады. Кем тисен Казан шагыйре Мөхәммәдиярга, айдала халкы моңа үшлекле. Һич юк. Хәер, үз теләгәнчә йөрсен дип кул гына селтәде. Хансарай тирәсендә байтак тулганса да, Мөхәммәдияр эшкә уза алмады. Шулай да бер көмеш тәңкә биреп, капкачыдан шуны белде. Мәскәү илчеләре белән Касай түрә Бүзән үзәненә бер атналык сунарга, күңел ачарга киткәннәр икән. Илчелек шактый зур иде ахрысы. Базарда да Мәскәү халкы бик күп, сәүдәләре гөрли иде. Һәр берсенең изүендә карындыкка төргән хан ярлыгы. Бу ярлыклар аларга ханлыкның һәр базарында, һәр җәйләвендә, һәр кышлавында йөрергә, сату алу эшләре белән иркенләп шөгыль кылмакка рөхсәт бирә иде. Мәскәү базаркәннәре батман-батман бал сата, ияр базары гөрли. Атакай дәрвиш үзенә кирәкле рәткә чыгып, эзләгәнен тапты. Зират ташларына калку итеп уелган хәрефләр белән язу аның җаны теләгән шөгыле иде. Таш кискеч өтергө, аждаһа теше кебек коралларга ул гел мохтаҗ булды. Казанның үзенә урыс базаркәннәре тимер кораллар алып килми. Барып алсаң ал, ләкин Мөхәммәдияр ул җәрминкәгә йөрми. Элек җәрминкә Казанда вакытта җаның ни тели шул була иде. Шамнан килгән тимер корыш әйберләрне кулыңа алсаң, хуштан язарлык иде. Хәзер бөтен базарларда, Кырымында, Хаҗи Тарханда, Нугайында урыс әсбаплары сатыла. Тора бара Шам базаркәннәре Казанга килмәс булды. Атакай дәрвиш сатучыларның йөзенә бакмастан, үзенә кирәкле таш кискечләре сайлый башлады. Тар кискеч, кәкре кискеч, ырмау ала торган кылаша өтергө. Кыйммәтме? Диде ул хуҗага күтәрелеп карамыйча гына. Шулай дип әйтүе булды, әле яңа гына әсбаплар янында торучы урынына яшь кенә урыс сатучысы килеп басты. Мөхәммәдияр йокысыннан уянгандай китеп баручыга күз ташлады. Ул шикмәнен җилфердәтеп, каша-пуса капчыклар, әрҗәләр арасына кереп югалды. Бер дана быш акча, диде яшь сатучы. 3 дана
15 акча нокра. Атакай дәрвиш 15 тәңкә урынына янчыгында булган 10 акча биреп, өтергеләрен букчасына салды да, сатучыга файдалы сату теләп, базардан чыкты. Алар Шәшәннәр мәйданында күрешергә сөйләшеп куйганнар иде. Шәшәннәр мәйданында мәхшәр купканмыни. Мәйдан күтәрмәсендә кайгылы Хәсән. Ул үзәкләрне өзәрдә итеп думбыра уйный. Үзе нәзик көчле тавыш белән җырлый. Җыр арасындагы тыныш вакытында халык аны алкышларга күмә. Кайгылы Хәсән даланың иң гайрәтле шәшәне, дип уйлады Мөхәммәдияр. Кайгылы Хәсән аны күреп алды. Атакай дәрвиш дип ул Мөхәммәдиярны бәян итте. Кайгылы Хәсән аңа думбырасын сузды. Атакай дәрвиш Идегәй дастанын тулга әйтә башлады. Дастан әйтү 3 көнгә сузылды. 3 көндә дә Шәшәннәр мәйданы шыгырым тулы булды. 3нче көн азагында алар өчесе дә Атакай дәрвиш, Кайгылы Хәсән, Кыршагылан якын җәйләү биенә туйга чакырулы булды. Мәйдан халкы белән хушлашып үз тирмәләренә кайтып барганда, Атакай дәрвиш кискечләр сатучының аңа сиздермичә генә китеп барганын исенә төшереп, кайта-кайта уйлады. Кем булды ул? Ни өчен Мөхәммәдиярны күргәч, үзен танытмаска теләде? Тиз генә нидер әйтеп, үз урынына яшь егетне калдырып китте. Әгәр шулай икән, ул кая китте? Бәлки юкка шикләнәдер, ихтимал, юккадыр, юк. Бу сәүдәгәр сарайчыкта иде. Филапи монах белән бергә күрде ул аны. Хак, дөрес, бу Филапи шәкерт сыманрак күренгән иде. Монда нигә сәүдәгәр кыяфәтендә? Бусы төлкесе. Бүресе Филапи монах. Кайдадыр шушы тирәдәдер. Тар урамга кергәч, алар берсе артыннан икенчесе тезелеп бара башладылар. Шул чак бер-бер артлы 2 ук, берсе Кайгылы Хәсән иңенә тиярдәй булып, икенчесе Кыршакның баш очыннан узып, балчык диварга килеп кадалды. Өчесе дә ук очып килгән якка карадылар. Ярым караңгылыкта алар һич ни күрә алмадылар. Кыршагылан балчык диварга сикереп менде, дивардан өй түбәсенә, аннан йөгереп барып, аргы күшәгә төште. Тик берни дә шәйли майтара алмады. Дәрвиш 2 укны да суырып алды. Ук башакларын кесә чүпрәгенә төреп, янчыгына салды. Тирмәгә кайтып җиткәндә далага төн төшкән иде инде. Кайгылы Хәсән: "Бу уклар миңа төбәлгән иде", диде. "Ич югында берсе миңа аталган булгандыр", диде Кыршак. Атакай дәрвиш дәшмәде. Укларның икесе дә Казанның кыйналган шагыйре Мәхмүд Хаҗи углы Хаҗи Мөхәммәдиярга күндерелгәнлеген ул үзе генә белә иде. Ходаның рәхмәте шымчыларның куллары кыек булды. Эшләре кыек булганга, куллары кыектыр. Юк, һәр кыек эшле адәмнең кулы кыек булса, җиһанда Мәкер дигән иблиснең изе дә булмас иде. Дөнья матур, дала киң, аш-су, һава дәрья Аллаһның һәр бәндәсенә, мөселманына, кафиренә, мәҗүсиенә, баршасына да җитәрлек, шөкрана кылып, теләгәнчә тереклек ит югыйсә. Юк шул, юк. Кайгылы Хәсән белән Кыршагылан таралып йоклый. Дәрвиш бабаның гына бәбәгенә йокыленми. Кем атты аңа бу укларны? Кемнәр атты? Алар икәүдер. Уклар бер җәядән алай тиз бер-бер артлы атыла алмый. Ул әҗәлдән һич шүрләми. Нәрсә ул үлем? Үлем ул хәятның бер өлеше, хәятның дәвамы гына. Баксаң, үлем ул фани дөньяга нокта төртеп, төп яшәешкә күчеш кенәдер. Бәс Мөхәммәдияр үлемне зарыгып көтмәсә дә, килә калса кыйлып төшмәс. Әмма кул кушырып, "Мә, ал мине, әҗәл", дип тә тормас. Сакланганны саклармын дигән. Карышыр ул, көрәшер, тәкъдирне җиңеп булмас. Шулай да җиңәргә ымтынырга кирәк. Аннан соң дала нугая әйтмешли, кыйсмәткә башыңны сал. Бөҗәкләр шелләне тагын да шелләләндерердә итеп шырлый. Тонык кына атлар пышкыра, кайдадыр яшьләр көлешә. Мөхәммәдияр ипләп кенә урыныннан торды. Шәмчыракка ут төшереп,
балчык дивардан суырып алган ук башакларын уч төбенә салды. Ут теленә якын китереп бакты. Ук башакларын берәм-берәм иснәп карады. Үлән сабагы белән ук башындагы май сыман юка нәмәрсәне кырып, ут теленә куйды. Көйгән ис чыкты. Әшкелтем, зәһәр ис иде бу. Ике укның да зәһәрле икәнлеген ул күчәдә үк сизенгән иде. Шулай булмыйчасың. Шулай булырга тиеш дип эштән генә фикерләп, ул ук башакларын чүпрәк кисәгенә төреп, кадерле мәрҗәнен качырган угырдай, еракка, билбавының иң эченә яшереп куйды. Ятимә. Игезәкләр тапканнан соң Сойгылы бикә тернәкләнә алмады. Еллар буе мантыр-мантымас йөрде дә, үлем түшәгенә ятты бишара. Үз хәлен үзе белгәндер инде. Өзелер-өзелмәстә балаларын чакыртып алды. Хатыннар хаста янында ике сабыйны калдырып, алгы якка чыктылар. Әҗәле килеп җиткәнче сабыйларына гына әйтәсе сүзе бардыр бикәнең дип уйлаганнардыр инде. Әмма Сойгылы бикәнең бер нинди дә яшерен васыяты юк иде. Итәгать саклаучы хатыннарга ул "Китмәгез, калыгыз" димәкче булды. Хәле җитмәде. Бу сүзләрне әйтсә, балаларына багышласы аманәтен әйтергә көче калмасын сизеп, дәшмәде. Ана балаларына елмаерга тырышты. Кечек кыз Сөем тутай әнисенең йөзендә интегү галәмәтләрен генә күрде. Сөенбәк бишара ни нәрсә булганын аңламый. Ул аяк астындагы келәмгә утырган да, шулак кулының ике бармагын имә. "Сөемем, кызым", диде ана. "Сөенбәк карындашыңны ташлама. Шәһәри Казанга..." Бу Сойгылы бикәнең соңгы сүзе булды. Шуның белән ул өзелде. Юсуф Мирза хатынының кабер ташына алтынсу хәрефләр белән шулай яздырды. Казан каласыннан Нугай иленә килен булып төшкән Мәхмүд Хаҗи кызы Юсуф Мирзаның иң сөекле хатыны Сойгылы бикә 920 сәнәдә игезәкләре Сөенбәк олан белән Сөем тутайны калдырып, Дәрелфанадин Дәрелбәк ага рихләт итте. Анакайлары вафат булганда игезәкләргә 7 яшь иде. Сөем тутай анакайының соңгы сулышы белән әйткән шул ике сүзен гомере буе онытмады. Уен җырлардан, уй фикерләрдән аз гына бушанса да, әнә шул ике сүз кызның зиһенен биләп ала торган булды. "Карындашыңны ташлама" дип әйтмәсә дә, Сөем тутай туганын какмас иде. Анасы ул гарип сабыйның кемгә кирәге бар дип әйтергә теләде шикелле. Шуны шул. Атасыз ятим, ярты ятим, анасыз ятим, кара ятим. Анадан калган гәүдәсе гарип, акылы зәгыйф бала кара ятимнәрдән дә ятим. Аталары Юсуф Мирза я ауда, я яуда дигәндәй гел өйдә тормый. Аннан соң ханнар, әмирләр, мирзаларның өйдә чакта да тез башына бала утыртып сөйгән чаклары бик сирәк була. Анадан туганда имгәнгән Сөенбәк сабыйны башта бик нык тәрбиядә тоттылар. Табиблар, эш күрүчеләр, зәмзәм сулары берсе дә ярдәм итмәде. Киндек анасы үзе вафат булыр алдыннан әйткән имеш: "Йөрмәгез, аңар һич ни ярдәм итә алмый. Туганда ук Сөенбәк уланның башына кан сауган иде", дигән. 7 яшькә җитеп сабыйның теле ачылмады. Уң аягы, уң кулы зәгыйф булып, тәпи йөрергә дә өйрәнмичә, утырган килеш шуышып кына урыннан күчә ала иде. Анасы Сөенбәкне имезгәндә, Сөем тутай озаклап карап торыр иде. Ул гел җылый, җылап туктагач, тулгап көйләп сөйләнә башлый иде.
Сөйінішім минем, киінішім минем, сүйін бәгім минем. Сауығырсың уғылым, тозарырсың құлыным, шәхри Қазаннарда бәк булырсың күз нурым. Жан тартыр алдыннан шәхри Казанға дип әйткән соңғы сүзе, үскәч, сәламәтләнгәч, сөйін бәкне Казанға җибәрегез, Казан зыялысы ясагыз дигәнем икән. Үзе Казан кызы булгангадыр ахрысы, әллә Казан шәһәренең мәшһүрлеге моңа сәбәпче идеме, озаклап кич утырганда да, далага истирахат кылырга чыккач та, шәһри Казан исеме Сайгылы бикәнең теленнән төшмәс иде. Сөйем тутай Казан турындагы һәр сүзне, һәр хикәятне йотлыгып тыңлап, хәтеренә сеңдереп барды. Эй, сөйем тутай, ни сәбәпле сән каурый белән язар сән, диләр ахирәтләре. Каршыңда камыш каләм, атаң Юсуф Мирза сәңә Бухарадан сүәк каләмдә алып кайтты. Андый чакта сөйем тутай җавап бирми. Дөрес, камыш каләм белән язуы рәхәт, тик язганда камыш каләмнең сызгырганын, шыгырдаганын сөйми ул. Сөяк каләм исә төртелеп җанга тия. Хикмәте сызгыруда да, төртелүдә дә түгел, дип, ахирәтләре һаман аның канына тоз салалар. Каурый каләмнәр Казан йортыннан килә шул. Сөйем тутабызның анакайы Сайгылы бикә дә Казаннан килгән каз каурыйннан ясалган каләмнән башка бер төрлесе белән дә язмады, диләр. Шуннан да шулай шул. Каз канатларын, каурый каләмнәрне Сайгылы бикәгә Казаннан абзасы Мөхәммәдияр остаз җибәреп тора иде. Казан ягындагы казларның каурыйлары изге каурый күрәсең. Сеңлесенең кызы Сөйем тутайга да каурый каләм, каз канаты кирәклеген ул бик яхшы белә. Каз канаты белән идән палас себереп була, кием салымга кунган тузанны да каз канаты белән чистарталар. Ә менә Сөйем тутай каз канаты белән йөзен, тәнен сыпырырга ярата. Бу гамәлне ул бары тик япа-ялгыз калганда гына эшли. Канат ялангач тәнгә, йөзгә, керфекләргә, иреннәргә тияр-тимәс кенә йомшак назлы итеп кагылып уза. Иренгә тигәндә бигрәк тә сәер була. Канатның йомшак йоны иренне генә түгел, бөтен гәүдәңне кытыклый сыман. Гәүдәңне генә түгел, иң сизгер сеңерләреңне дә тибрәнергә мәҗбүр итә. Казан ягыннан, Каз иленнән килгән канат белән эшкәридәге келәмнәрне чистартканда, Сөйем тутайның анасы бик моңлы итеп: "Каз канаты ак була, ир канаты ат була", дип җырлар иде. Тәмле телле җырлаучы Сайгылы бикәнең күзләре йомык, иреннәре ябык. Сөйем тутайга ул йоклыйдыр кебек күренде. Китмәс хастасына түзә алмыйча, соңгы көннәрдә бикә гел сытык йөрде. Кәфенләгәч, матурайып китте. Хәзер аның бер җирдә сыкранмый, сызланмыйдыр. Шуңа күрә йөзе дә тыныштыр. Сөйем тутай мәет өстендә бузлаучылар җылаганга да түзде, анасының гәүдәсен кабергә иңдереп, балчыктан тау хасил булгач та җыламады. Хәер, җыласа да, аның күз яшьләрен һич кем күрмәс иде. Ул карга каурыйдай шем кара толымнарын таратып, йөзен, бөтен гәүдәсен каплап, бераз бөкрәя төшеп, хәрәкәтсез тик басып торды. Ниһаять, сарай агалары да, кабер казучылар да, бузлаучы хатыннар да таралды. Иң сөекле, иң яшь хатынын җирләгән көнне Юсуф Мирза Хансарайга кайтмады. Хәсрәтен юаргадыр ахрысы, ерак җәйләүгә, Кымыз йортына китеп барды. Кабрстанда ахирәтләре белән тутай гына торып калды. Хәзер тутайның иркенләп җылыйсы килә иде. Ләкин бугазына әше тиер булып утырган күз яшьләрен ул кире йотты. Кеше тавышлары тынгач, зиратта шомлы серле мөхит урнашкач, ахирәтләр Сөйем тутайны уратып, чәчләрен тузгытып, илаулап бузлау җыруын башладылар. Җыру катыш күз яшьләре белән җылау иде ул. Мәрхүмә Сайгылы бикәне якты дөньядан алып киткән ширгә каргыш та ул. Анасыз калган Сөйем тутай белән Сөйен бәкне юату өчен бишара ятимнәрнең хәсрәтен уртаклашу кайгырышуда. Сөйем тутай аскы иренен кан чыкканчы тешләде, ләкин кайгы мөхите аның ихтиярыннан көчлерәк булып чыкты. Бузлаучы кызлар мәрхүмәнең шибәрлеген мактап алкыш җыру җырлады.
Аның уңганлыгын борынгы затлы нәселдән Булгарның атаклы әмире Габдулла хәзрәттән килгәнлегендә бәян иттеләр. Йосыф мирзаның иң сөекле хатыны Сайгылы бикә булганлыгында бузлауга салдылар. Бузлауның икенче өлеше Сөйен Мирзашык белән Сөем Тутайның ятим калганлыклары турында иде. Зәгыйф улан белән 7 яшәр кыз баланың кыйсмәтенә күчеп, ахирәт кызлар бузлауның иң куәтле түбәсенә җиттеләр. Сүзләре дә, моңнары да, шын күз яшьләре белән үксеп җылаулары да, кызлар үзләре дә, зират та олы кайгыга күмелгән иде. Сөем Тутай түзеп тора алмады. Ике күзеннән кайнар яшь, күкрәк эченнән хәсрәт өне бәреп чыкты. Тутайның җылавы бузлаучыларга яңа көч өстәде бугай. Алар берсеннән берсе уздырып, монда әле яңа гына кабер янында уйлап чыгарган кайгы сүзләрен үзәк өзгеч моңга салып илаулый башладылар. Ихтияр көче белән озак тыелып торган кайгы мәкаме кабер ташларына бәрелеп озак йөрде. Шәш башларын тузгытып, ярсуның хәтәр җирендә йөзне тырнап, шәш йолкып бузлаганнан соң, Сөем Тутайда кызлар да бушанып, хәлсезләнеп, кичке эңгер төшкәч, күләгәдән тын гына атлап, каберстаннан чыктылар. Анасы Сайгылы бикәне гүргә иңдереп кайткан кичне Сөенбәк улан төн ката җылады. Алганны белми, салганны белмичә, үксеп ярсып бетте бичара. Ими аналары, даялар, сарайдагы барча хаста багучылар җыелып, сабыйны юатырга тырышты. Ләкин ярсып беткән мәхлук уланны һич кемсә туктата алмады. Төн узып, таңнар аткач та бала йокламады. Җыларга хәле калмаса да, авыру мәче баласыдай көчкә-көчкә мияулап, хырылдап, тавыш чыгарып ята бирде. Инде үлә, Мирзага хәбәр салырга кирәк, диде хатыннар. Җәйләүгә кымыз йортына шапкын күндерделәр. Ләкин Йосыф Мирза кымызны ташлап, үлем түшәгендәге төпшек улан белән бәхилләшергә кайтмады. Сөем Тутай да ул төнне күзе йомык ятса да, йокыга китә алмады. Бала багучылар тыз да быз киреп чыгып йөргәндә, инде үлә, ул мискеннең үлгәне хәерлерәк, дип үзара сөйләгәннәрен ишеткәч, Сөем Тутай сикереп торды да карындашы бүлмәсенә йөгерде. Багучылар инде баланы юатырга тырышмый, аңа уенчык та шалтыратмыйлар, хаста багучы хатын сабыйның иреннәренә кас канаты белән әз-әзләп су тигезеп утыра. Калганнары бик алҗыган сүрәттә, кулларын тезләрендә салындырып ял итә иде. Инде ясынчыга да кеше җибәргәннәр бугай. Сөем Тутай карындашы Сөенбәккә сәерсенеп карап торды да, кинәт атылып эшкәридән чыкты. Ишек алды буйлап ул атлар аранына йөгерде. Ат багарлар иртүк торган, аран тирәсендә мәш киләләр иде. Алар арасында араннар хуҗасы Кымбар ата йөри. Ул кемнедер шелтәли, кайсыларына йомыш куша. Кымбар ата, диде Сөем Тутай, миңа кылын ялны иярлә. Ай баяу, диде Кымбар ата. Таңнан кая йөрсәң, Сөем Тутай, Сөем Тутай аңа җавап кайтармастан кирегә борылып, эшкәригә таба томырылды. Тутайның жаны кебек кадерле 3 аты бар. Шуларның иң җитезе кылын ял. Узышасы булса, Сөем Тутай гел кылын ялны иярләтә торган иде. Таң атаратмаста нинди узыш булсын? Сөем Тутайның ахирәтләре түгел, кара бистәдәге кызлар да уянмаган. Нәрсә булды бу кызга? Анасы үлгәнгә жанын кая куярга белмидер шул. Дип сөйләнә-сөйләнә, Кымбар ата бер урында тик тора алмый торган кылын ялның сыртына ияр салды. Куешкан кайышын ат койрыгы астына кертеп, түшлекне бәйләп бетергәндә, эшкәридән Сөем Тутай чыкты. Ул хаста багучы хатыннарның ай-ваена карамастан, Сөенбәк карындашын күтәреп, кылын ялы янына килде. Хаста уланны Кымбар атага биреп, җәт кенә атка атланды да, "Монда бирин, Кымбат ата", дип, кулын Сөенбәккә сузды. Кымбат ата уланны Сөем Тутай алдына урнаштырды. Тутай аякларын үзәңгегә басып тезгенне алган иде, шу дип шүңгергәнче үк кылын ял, әше кешнәп, арт тояклары белән кымташ аттырып, капкага таба ыргылды. Ормай торучы сакчы егет капканы чак ачып өлгерде.
Өлгермәгән булса, жин айгыры кылынъял капканы күкрәге белән бәреп ашасы тагын. Тояк тавышын ишетеп, җәяүлеләр янга тайпылып юл салсалар да, сөем тутай сызгырып, һай-хулап кисәтеп барды. Мирза кызы кылын ялына атланып күчәгә чыкса, бөтен җан иясе диварларга сеңеп кала иде. Кара бистәне узып далага чыккач, сөем тутай: "Һәйдә малкай, кылын ялкай!" дип кычкырды да, тизгенне бушатып, бәйгерне үз иркенә куйды. Яшь айгырга шул гына кирәк тә. Ике сабый бер үсмер җегеткә дә тормый, җиңел, рәхәтләнеп шап та шап, дала киң. Сөем тутай карындашын бер кулы белән генә тотып бара иде. Тизгенне ташлагач, ул уланны ике куллап кочаклады. Мәхлук сабыйның сау кулын ияр җәясенә куйды. "Тотын, Сөенбәк, нык ябыш", диде кыз. Улан шытырдатып җәягә тотынды. Нәрсә булгандыр сабыйга, ул атка менгәннән бирле җыламый, сулкылдап ыңгырашмый башлады. Әллә биеклектән, әллә ыргып чапканнан куркып, ул тын калган иде. Бәлки, тынчу сарайдан кинәт салкынча таң һавасына далага чыккач, кәефе әйбәтләнеп киткәндер. Дала эченнән пешән исе, кизәк исе, ыс исе килә. Ихтимал, бу исләрнең барысы да сырхауга дәва булгандыр. Байтак баргач, Сөем тутай атын тыя төшеп, як-якка каранды. Балага су кирәк иде. Җәйләү юлы өстендәге койга җиткәч, ул карындашын иярдән төшерде. Хаста сабыйның сусавы хәттин ашкан иде. Ул йотлыгып, тыны капланганчы су эчте. Аннары тутай уланның битен кулын салкын су белән юды да, тизгенен кантарып, атны далага җибәрде. Үзе карындашы янында калды. Дала чәчәкләре җыеп, тәкъя үрергә кереште. Улан исә такъя үргәнне карап утыра. Үзе шулак кулының ике бармагын суыра. Булай да зәгыйф бармаклар, еллар буе суыра торгач, тагын да агарып, нечкәреп, җыерчыкланып калганнар. Аңа бармагыңны суырма дип әйтү файдасыз. Хәер, суырсын әйдә, үзәкләргә үтеп җыламасын гына. Тутай әзер такъясын уланның башына кигезде. Сырхау мәхлукның аксыл чырайында елмаюга охшаш бер хәрәкәт булып алды. Инде үлә дигән карындашының шомлы җылавыннан туктавы, елмайырга тырышуы кызга тәэсир итте. Ул туганын ярсып кычты да, үксеп җыларга тотынды. Анасыз ятим калу хәсрәте идеме бу? Әллә хаста уланның хәлен җиңеләйтә алуына куану яшьләре булдымы? Кала ягыннан кыйга таба якынаючы тузан болыты күренде. Юл тузаны күрүгә, тутай күз яшьләрен сөртеп, йөзенә салкын су бөркеде. Ахирәтләре аларны эзли чыкканнармы әллә? Ярсып шапкан атлары кыю янына җитәр-җитмәстән, кызлар ияр өстеннән ошып төштеләр дә, Сөенбәкнең такъя киеп утырганын күргәч, һай баяулап, "Субханаллаһ, мәшаллаһ" диешеп, игезәкләрне уратып алдылар. Шул көннән башлап, Сөенбәкнең хәле яхшырып китте. Кала халкы да, дала халкы да үләргә йөз тоткан бичара сабыйның савыга башлавын төрлечә юрады. Кемдер Аллаһ Тәгаләнең кодрәтенә шөкранә итте. Бәгъзеләре бу эшне җин вә иблис затына сылтады. Кайсылары Сөем тутайның зирәклегенә бәйле аңлатты. Менә шул вакыйгадан соң Сөем тутай карындашын үз янына алдырды. Буыны тотмас сөен улан аның өчен тере курчак та, бала да, юанышы да, хафасы да иде. Шуңа күрә ятим калу хәсрәте арткарак күчте. Нугай иленең иң улуг мирзаларыннан берсе булган Юсуфның кызы Сөем тутайның укуы язуы да, уйнавы җырлавы да, айдалага җайдак чыгулары да карындашы Сөенбәккә багышланды. Сөенбәк улан күзгә күренеп үзгәрде. Ул хәтта аяк үрә басып тора башлады. Ләкин Юсуф мирза гына кызының гәриб улан белән шулай озак мавыгуына разый түгел иде бугай. Шулай итеп, Сойгылы бикә вафатыннан соң 5 былтыр узды китте. Хаста улан үз аягы белән йөри башлады. Сакау тыңкыш булса да, теле дә ачыла төште. Әллә угыллары бик күп булганга, Юсуф мирзаның күңеле барыбер Сөенбәккә ятмады. Ул мәхлук баланы
Аллаһ Тәгалә алган булса, 1000 шөкер иде дә бит. Үлде дигәндә, карындаш алып калгач, ни хәл итәрсең? Мирзаның бу хафасы улының гариплегеннән дә түгелдер әле баксаң. Кызы сылулар сылуы булып өлгереп килә ич. Бүген тот та кияүгә бир. Аның яшендәге тутайлар туй узгарып ята. Ә моның уенда да юк. Тутайның бөтен кеше вакыты улан янында уза. Анасы сөйгеле бикәне кайчандыр сөйгәнгәме, Юсуф Мирза сөйем тутайны да аерып сөя, кадерли. Кызының кыланышларына юл куя килде. Сөйем кыз гаять шәтертән булып үсте. Әши итеп сызгырыр иде, маймылдай җитез иде, ат сыртына ябышып үскәндәй хәтәр җайдак булды. Йыгылгач җылаганын, борын салындырып үпкәләп утырганын күрүче булмады. Кымыз мәҗлесләрендә мәшһүр мирзалар әйтә иде. Юсуф Мирза, синең угылларыңның 8-нә торыр кыз уланың бар, диләр иде. Ләкин сөйем тутайны бәхетсезлек сагалап кына торган икән. Игезәкләргә 12 яшь тулган көнне Мишәл бәйрәмендә булды бу хәл. Шушы көнне кияр өчен атасы Юсуф Мирза сөйем тутайга Хаҗи Тархан базарыннан кавыштырма изүле алтын ука белән чигелгән биле бөрек кысма җилән алып кайткан иде. Менә шул биле бөрүле җиләнне кигәч, ни булганны күреп, тутайны киендерүче яшь бикәчләр телсез калдылар. Әллә кыйммәтле җилән матурайтты кызны, әллә кыз гүзәллеге җиләнгә күчте, гаҗәеп килешле иде алар бер-берсенә. Сөйенбәккә дә яңа җилән тектерделәр, яңа кысма тун кигезделәр, биленә көмеш айыллы каеш бәйләделәр. Каешка сөяк саплы көмешләнгән хәнҗәр тактылар. Башына рохшын түбәтәй кидерделәр. Олы бәкләр дә, мирзалар да, яшьләр дә игезәкләргә Мишәл бүләге китерделәр. Бәкәлләренә корыш силә куйгандай, бер урында биеп торучы атлар сөйем тутайга яка чылбыры, алтын көмеш тәңкәләр, затлы күлмәкләр, кәшемир яулыклар, сөйен уланга сөяк саплы пәкеләр, булат хәнҗәрләр, тагы әллә ниләр бүләк ителде аларга ул көнне. Мишәл туйга Юсуф Мирзаның инесе Исмәгыйль Мирза да киләчәк иде. Сөйем тутай Мишәлем туена Исмәгыйль Йылмаймас Мирза килмәсә ярар иде дип теләк теләде. Килде Йылмаймас Мирза аның 12 яше тулган көнне. Килде аты кыргыры. Исмәгыйль Мирза андый мәҗлесләрдән каламыни? Аның бөтен рәхәте туй бузу, мәҗлестәшләрне талаштыру, һич югында утчагар мылтыклары, шабышкылары белән мактану булыр. Кайбер вакыйгаларны сөйем тутай 3-4 яшеннән үк хәтерли иде. Даялар, бикәләр авызыннан ишеткәннәрне дә исендә тота. Аның агасы Исмәгыйль Мирзаның жан дусты Дилазар исемле Мирза далада атаклы Таргын Мирзаның тукымын кырып, йорт җирен яндырып, бөтен мөлкәтен барымтага алган. Таргын угылы Кыршак белән бергә-бер ярышта Дилазар мәлгунне үтергән. Исмәгыйль Мирзаның үч кайтаруыннан куркып, сабый Кыршак Кырымга киткән имеш. Озак та узмаган, Исмәгыйль Мирза мәрхүм Дилазарның җәйләвен туздырган. Дилазарның хатыннарын, балаларын, малларын куып алып кайткан. Бу вакыйга Нугай илен генә түгел, бөтен күрше-тирә ханлыкларда яшәүче халыкларның да җанын сыкрандыра. Әмма Йылмаймас Мирза халык нәфрәтен игътибарына да әлми. Кеше җиткәннәрне талый тора, кыра тора. Ул хәтта тора бара, үзе белән бер туган мирзалар өлешенә дә керә башлады. Шейх Мамай бәктә, Шаһым Мирза да, хәтта иң мәшһүр абыйсы Юсуф Мирзадан да курыкмый ул. 10 улус түрәләре берләшеп, авызлык тешләп, явызлык ташыган бу чыгымчы Мирзаны акылга утыртырга булдылар. Әмма Исмәгыйль Мирза бу мәҗлескә килмәде. Курыктымы, әллә абзаларын мыскыллавы шул булдымы? Туганнары белән сөйләшәсе урында ул күп җылкы куып, мул бүләкләр төяп, Мәскәвиягә олуг кенәз Василийга кунакка китеп барды. Василий белән дуслашып алгач, Исмәгыйль Мирза туганнары белән бөтенләй санлашмас булды. Далага ул хуҗа янәсе. Кайсы җәйләүдән җылкы куасы килә, шунда барымта ясый торган булып китте. Хәтерли сөйем тутай, бик яхшы хәтерли.
Ул вакытта Сөйем тутайга 7 яшь тулып килә иде. Исмәгыйль Мирза углы Дин Әхмәт тугач зур туй ясады. Кемнәре генә юк иде бәби туенда. Нугай йортының әмирләре, мирзалары да, чит мәмләкәтләрдән илчеләр дә, Кырым ханы Мөхәммәд Гәрәй дә, хәтта Төрек солтаны Бөек Сөләйманның илчесе Искәндәр Манкуби да килгән иде. Муллык өстендә муллык иде туйда. Озакка сузылды ул сыйланулар. Сунарга чыгулар, кымыз буза, тагын әллә нинди хәмер шәрәпләр ичеп кәеф сафа кылулар. Шул чакта сөйгеле бикә: "Хәерлегә генә булсын. Артыкка китте бу туй. Азагы гына яхшы бетә күрсен" дип дуга укып, изге теләкләр теләгән иде. Сөйем тутай анасының тавышында шөбһә барлыгын күңеле белән сизенгән икән. Илче-килчеләр таралгач, якын туганнары, Нугай йортының 10 улус мирзалары гына иркенләп утырырга да, шуның белән туйны төгәлләргә булдылар. Әнә шул соңгы кичтә Исмәгыйль Мирза пылаудан шәш бер төгеме, сакал төгеме чыкканга, үзенең улы бавырчысы Гыжан аганы табын өстендә суйган диделәр. Дин Әхмәт Мирзашыкның бишек туе әнә шулай кан мәет белән тамамланган иде. Сөйем тутай Исмәгыйль агасыннан куркып үсте. Агасы хакында яхшы сүз ишетмәгәнгәме, әлләгел төксе чырай белән йөргәнгәме, килгәнен ишетсә, ул әнисе янына кереп кача. Елмаймас агасы киткәнче шуннан чыкмый иде. Бу юлы Мөшәл туенда Сөйем тутай агасыннан качмады. Әмма аннан ераграк булырга тырышып, уенчылар арасында күбрәк чуалды. Уеннарның иң кызган чагында Исмәгыйль Мирза буза ичеп бүртенеп, кымыз ичеп кызарып утырган урыныннан турып басты да, уеннардан читтәрәк җәелгән келәмдә иссидән йокымсырап утыручы Сөйен бәкне кинәт иңенә күтәреп, үзе кебегрәк жүләр жүнтек, пырдымсыз Айтояк исемле атына атландырды. Бичара улан куркып җылый башлады. "Мирза баласымы син? Кем баласы?" дип кычкырды Исмәгыйль дуамал. "Шилләдә җибеп утырма, бар, атта узыш. Валлаһи газим, син беренче киләсең." Шулай диде дә Исмәгыйль Мирза кошагыннан табанчасын чыгарып, һавага атып җибәрде. Әле өйрәтелеп тә бетмәгән яшь айгыр куш аяклап алга сикерде. Бичара улан тизгенне тотарга да өлгермәде, ике куллап ияр киергесенә ябышты. Айгыр мәйданнан кешеләрдән читкә, далага, ерактагы агачлыкка таба очты. Исмәгыйль Мирза әдәпсез көлә, әтрәмән куштаннары хүррәләп, хайгулап, кычкырырга, сызгырырга тотынды. Сөйем тутай халык шаулаганга, мылтык аткан тавышка борылып караган иде, җүләрләнеп шапкан тай өстендә Сөйен Мирза икәнен күреп алды. Әле генә затлы киемнәргә киенгән тутайны танырлык түгел иде. Ул җил тизлеге белән башындагы асыл-ташлы тамгалы бүреген иң якындагы атка сикереп атланды да, дулаган тайны куа китте. Хәтәр ярыш иде бу. Авызлыгын тешләгән ярым кыргый асау ат өстендә зәгыйф улан менә йыглам дигәндәй атынып бара. Аның артыннан шәше башы тузган Сөйем тутай атына һич туктаусыз камчы ырара ыргый. Исмәгыйль Мирзаның аты Айтояк җитезрәк иде шул. Ара якынаймады. Дуамал ат бичара уланны алып агачлыкка кереп китте. Бираздан агачлык эчендә ярсыган, курыккан атның әче кешнәгәне ишетелде. Ул арада Сөйем тутай да аның юлына төшкән иде. Күзләре кан савып акайган яшь айгыр агачлыктан атылып чыкты да, читкә тайпылып далага чапты. Айтояк иярендә Сөйен Мирза юк иде. Кыз атына янә камчы белән урды. Ат ук кебек атылып, чытырманлыкка барып кирде. Ат кинәт башын иде. Сөйем тутай да атның ялына сеңде. Сөйем тутайның баш түбәсеннән тияр-тимәс кенә булып, юан агач бутагы узып китте. Тутай ярсу атны тыйды. Кире борылып, юлга аркылы үскән агач янына килде. Юл уртасында Сөйен бәк ята иде. Кыз имәнеп куйды. Уланның баш капкачы ачылган, аннан ургып кара кан ага иде.
ат гәүдәсеннән шак кына биек булып үскән агач ботагында Сөенбәк уланның рахшын түбәтәе эленеп калган. Сөем тутай үз-үзен белештермичә ярдән җиргә сикерде. Яралы уланның башын күтәрә төшеп, муен яулыгы белән урап, канны туктатырга теләде. Моның булмастай эш икәнен ул кан агып беткәч кенә аңлады. Аннары затлы җиләнен салып, карындашының мәете өстенә каплады. Карындашы Сөен уланны җирләгәч, тутай тилерә язып йөрде. Сөекле туганының әҗәле аны шул кадәр тетрәткән иде ки, хәтта ул явыз агасы Исмәгыйль Мирзага каргышын да әйтә алмады. Бу үлем Сөем тутай өчен анасы Сойгылы бикә вафатыннан да авыррак булды. Авыр кайгыдан аның күңеле каткан иде. Ялланган бузлаучы хатыннар бузлаганда да ул җылый алмады. Сөенбәк улан һәлак булгач, тутай күңелендә нидер кителде. Ахирәтләре аны бер мизгелгә дә ялгызын калдырмыйча сакладылар. Тик бераз сихәтләнә төшкәч кенә тутайны далага алып чыга башладылар. Бу хәләтеннән айнып, сәламәтләнеп беткәч, аның иң беренче әйткән сүзе Исмәгыйль Мырдар Мирза булды. Шулай итеп, ошбу җиһанда әше хәсрәт барлыгын анасы Сойгылы бикә дөнья куйгач аңлаган хыялый шая кыз Сөен уланның фаҗигале үлеменнән соң нәфрәтнең ни икәненә төшенде. Нәфрәте кайгысына караганда да хәтәррәк икән аның. Кайгы хәсрәтле бәндә үз җаена яши бирә. Күңелендә нәфрәт асраучы адәм һич кайчанда алай үз эшенә бикләнеп яши алмаячак. Якын туганыңа нәфрәтле булу тагын да яманрак ул. Исмәгыйль Мирзага булган нәфрәте аны үчкә чакыра. Ул үч алуның ләззәтен көтеп яши. Бер таңда ул үч кайтарыр өчен дәртләнеп уяна. Икенче таңда ташка каршы аш атарга кирәклеген тәкрарлый. Ике ут арасында ашыргаланып шашмас өчен ул максатсыз теләксез генә далага чыга торган булды. Иң авыр чакларда терәк юатучы ахирәтләрен дә күрергә теләмичә, ул атын бар көченә куып, дала эченә кереп югала иде. Шулай бер көнне ул тагын далага юл алды. Ахирәтләре далада ялгызын калдырып кайтырга да шүрләп, аңа тагылып йөрергә дә кыймыйча җидә беттеләр. Шулай бер урында көтәргә булдылар. Сөем тутай атын кара тиргә батырып, көн кичкә авышкач кына сарайга кайтты. Бишара атын кымбат атага тапшырып та тормыйча, бер кемгә бер сүз әйтмичә эшкәригә үз ятагына кереп ауды. Юатырга кергән бикәләрне дә, эшкерергә килгән имчеләрне дә ул күрергә теләмәде. Алмашын магае бу яшь бикәш, диештеләр хатыннар. Юсуф Мирзага хәбәр салырга кирәк. Алмашынмас, диде бәгъзеләре. Өлгергән, пешкән инде ул. Иярдән төшәргә нәүбәт җиткән. Әнә, 10 мәмләкәттән 10 яучы иярдән төшүен көтә, дип әйтүчеләре дә булды. Күпләре исә килмәгән җире юктыр. Буе җәйрандай зифа, шәһрәсе тулган айдай, падишаһка хәләл булырдай, дип өстәде. Бу сүзләрне ул ишетеп ятты. Әллә хатыннар ул ишетсен дип юри кычкырып сөйләштеләрме соң? Шулай булмаса, хәсрәтле тутай ханәкәсенең ишеге төбендә үк бер туктаусыз базар ясарлар идемени? Бер карында ятканнар бер-береннән башка яши алмый, диде карт дая. Яшь Мирзабәкне ул анасы кебек багып үстерде. Мирзабәк вафат булгач, ике кулы буш калды. Бала урынына бала кирәк аңа. Сөем тутай ятагыннан сикереп торып, идән келәменә басты. Ул: "Тастаракайлар, нә лаф орасың сез? Мин бит әле үзем дә сабый гына. Миңа 12 генә тулды", дип кычкырырга теләде. Ләкин тыйлыгып калды. Хатыннар тавышы тынды. Усал сүзләр кычкырырга дип ачылган авыздан кайнар уфтану чыкты. Сөем тутай ятагына утырды. Ике кулын түшәккә терәгән ияге күкрәгендә, шәше таралып идәнгә тигән. Шул сүрәттә байтак утырганнан соң ул башын күтәрде. Ике кулы белән шәшен як-якка аерды, йөзен ачты. Бу мизгелләрдә аның карашында хәсрәт түгел, яшәү нуры балкый иде.
Җитез күз карашы белән ул диварларга, нәзакәт маллары тутырылган кулсандыкка бакты. Ул, җәһәт торып кулсандык өстендәге күнчекләрне як-якка ташлап, капкачны ачты. Асыл ташлы чәч кыршавы, инҗе тезелгән калфаклар, алтын укалы чәч каплар арасыннан ул саплы көзге тартып чыгарды. Вафатына атна 10 көн кала, анасы Сайгылы бикә аңа үз көзгесен сынып, төсем итеп сакларсың, дигән иде. Көзге йөзен ул җиңе белән сөртеп алды да, яктыгарак килеп, көзгесен өскәрәк күтәрә төшеп, үз йөзенә бакты. Көзгедәге сүрәтенә ул озак кына, беренче кат күргәндәге кебек, гаҗәпсенеп карап торды. Әнә, тыңлаусыз үҗәт чәч учмалары, көзгедәге серле гүзәл йөзне яман күздән яшерергә теләгәндәй, колагы артына эләктергән җирдән ышкынып, ишелеп агып төшкәннәр. Матур, йомшак кул аларны янә колак артына юллый. Шул арада икегә аерылган чәч чаршавы артыннан ике шем-кара күз бага. Юк, шем-кара түгел бугай. Көзгене чак кына боргаласаң, күз бәбәкләрендә коңгырт төс чалынып китә. Яктылык кими төшсә, алар тагын шем-кара була. Шул күз алмалары чип-чиста, аппак, юк, бераз зәңгәр суда, дәрья уртасындагы утрау сыман тоелалар аңа. Кирфекләре карга каурыйдай зәңгәр су кара икән. Алар салмак кына талпынып алалар да, зәңгәр су ак дәрья уртасында янә кап-кара түгәрәк утраулар пәйда була. Ике кашы, ике җәя. Өске ирене санай җәя кебек, киртләш ясап тора. Аскы ирене шул җәяне тарттырган кереш сыман сызылып киткән. Бу керешкә, бу җәягә сәрпи ук куйсаң, һич шик юктыр ки, җәя атачак. Атачак вә угы төбәлгән нәрсәгә мәрәнең алмасына кадалачак. Ул мәрә урынында ират, җигет җилән йөрәге булса, атылган ук ул йөрәкләрне үтәли тишеп чыгачак һәм мәңгегә мәхәббәт җәрәхәте салачак. Көзгедәге шушы серле чырайнымы соң хатыннар падишаһка лаек диде? Шушындый буламыни ул гүзәллек? Зөләйханың йөзе дә шушылай булды микәнни? Көзгедәге бу чырай Шириннең шәһрәсе кебек нурлы микән? Сөем тутай аптырашка калды. Көзгедән гап-гади бер кыз карап тора. Башкалардан бер дә артык җире юк лабаса. Шушы ябай чырайда нинди гүзәллек булсын? Шушы да чибәр чырай икән, димәк, барча кызлар да чибәр. Мондый кызлар белән бөтен нуга йорты тулган. Юктыр. Хатыннар арттыргандыр. Ни өчен соң хатыннар күрәләтә ялган сөйләде икән? Я, хуш. Шулай да булсын ди. Чибәр икән, чибәр. Чибәр булма дип, бу йөзне тырнаклар белән суеп, ташка бәреп җимерергә димәгән. Чибәр кызларның карашы сагышлы була микәнни? Гүзәлләр гүзәле, газәлләр газәле, Ләйләнең дә багышы шулай моңлы булмады микән? Анасыз, ир кардәшсез калган ярты ятимнәр бу җиһанда аз түгел. Берсенең дә йөзенә мондый шаукымлы сагыш сирпелмәгән. Бер фаҗига көтәме әллә көзгедәге кыз баланы? Кыйсмәте тәкъдире кара булачакмы әллә? Тышкы якта тавышлар ишетелде. Ишек төбендә үк кемдер тамак кырды. Сөем тутай йылдырым гына көзгесен сандыкка салып, аның өстенә мендәр ыргытты. Кереңнәр, диде тутай. Бу Сөемнең иң сөекле ахирәте, ханәкәй ишекчесе Сөмбел тутай иде. Сөем тутай аны яратып сөеп кенә Сөмбел тутай дип түгел, Сөмбелтай дип йөртә. Ни хәбәрең, Сөмбелтай, кем бар анда? Диде Сөем. Сөмбелтай тез йөгенеп, яна аяк үрә басты. Жан тутайым, диде ахирәт кыз. Атакайың Улуг Мирза Юсуф синең янга килә. Килсен, диде тутай. Сөмбелтай яна тез йөгенде дә, башым өсте, йөзем түбән, дип юкка чыкты. Ул чыгуга ишек төбендә яна тамак кырдылар. Булары тутайны киендерүче, йоклар алдыннан шишенергә булышучы ахирәтләре Ализәк белән Бадәмгөл иде. Алар артыннан ук Сөмбелтай келәмче кыз татлы бик Фәррашны ияртеп керде. Келәмче кыз тәрәзәләрне кайрып ачып куйды. Куржыныннан күн янчыгыннан шакма таш алды, шакма чагып, оста җитез генә куга ут төшерде.
Коры сандал чыбыгы шетірдәп кабынды. Әтрафка хуш иіс таралды. Ул арада Сөйем тутай киенеп өлгергән, урын җир җыелган, бөтен җиргә затлы келәмнәр капланган, келәм өсләренә мендәрләр ташланган иде. Ишек артында ир кеше тамак кырды. Тутай кызларга какты. 4 ахирәт шәүләдәй юк булдылар. «Кереңнәр!» диде Сөйем. Юсуф мирза ханәкәгә үтте. «Атакай, узың!» диде кыз. Олуг мирза ялгыз иде. Ул ихтибар белән тәфсилләп, сынап карады кызына. Урыныннан тора алмыйча сырхаулап ятучы баласын күрергә дип килгән ата гаҗәпкә калды. Хатыннар, даялар әйткән хаста кыз урынында киенгән ясанган, җикән камышыдай төз буйлы, хуш ис аңкытып, йылмаеп, Сөйем бик тутай басып тора иде. Дуга кылып, йортка хәйр-фатиха биргәч, Юсуф мирза Сөйем бик тутайның үсеп җиткәнлеге, ялгызлыгы, алдагы тормышын җайга салу турында уйлый башларга кирәклеген искәртеп сүз башлады. Итәгать саклап, атасының сүзен бүлдермичә тыңлагач, җае чыгуга Сөйем тутай әйтте. «Атакаем», диде. «Өлгермәгән җимешне ашыгып өссәң, әче була ул». Юсуф мирза әйтте. «Артык өлгергәнгә караганда, өлгерер-өлгермәстә өзеп куйсаң, тәмлерәк була ул җиләк җимеш», диде. Ярым шаяру, ярым җитди сөйләшү шуның белән төкәнде. Уен көлкеле бу сүзләрдә Юсуф мирзаның тавышында шаяруга караганда кырыслык микъдары күбрәк икәнне тутай бик яхшы аңлады. Озакламый, көттә тор, яучылар киләчәк икән. Сөйем тутай атасына ни ни җә димәде, ата хакы, тәңре хакы дип карышмады, аны йылмайып узатып калды. Юсуф мирза кызыннан бик тә канәгать иде. Аның теләкләре фәрештәнең амин дигән чагына туры килгәндер ахрысы. Кыялы тормышка аша тора. Гүзәлләрдән гүзәл, газәлләрдән газәл булган ишаның кызы. Сөйем бик тутай. Ярдән төшеп, берәр ханга, солтанга кияүгә чыгып, тәхет сарай яме булырлык сылу килен үстергән лабаса Нугай даласы. Шул уйлар, куанычлы хыял белән Юсуф мирза Сәгадәт Гәрәй хан чакыруы илә көтүе белән җылкы куып, олы бүләкләр алып, Кырымга, бакча сарайга юл алды. Ирембах. Атасы Юсуф мирза белән сөйләшкәннән соң, тутайга нидер булды. Гомергә кияүгә чыкмаенча, гарип кардәше Сөйен мирзачыкны багып яшәргә, шулай тамырында корып, әҗәле килгәч, сабыр гына фани дөнья белән алыш биришен төгәлләргә ниятләгән иде ул. Тик бу арада бөтенләй үзгәрде дә куйды. Сарай хатыннарының астарлап әйткән сүзләре шулай җилкеттеме аны. Хәнәкәгә кергәч, атасы аның буйсынына, шәһрәсенә карап сәерсенеп торуы, шибәрлеге, өлгергәнлеге турында хәбәр салуы алгысыттымы әллә? Нигә соң ул янә көзгегә бакты? Моңарчы күл суында гына күргән, юыныр алдыннан табактагы су көзгесендә генә чалынган мөлаем йөзгә тутай диккатсез була килде. Бу көнгәчә ул көзгесез яшәде. Көзгесез яшәячәк тә иде. Атасы менә барлык дөньясын актарып ташлады. Озак кына үз йөзен тикшергәч, Сөйем тутай уйга калды. Юк, ул ямсыз түгел. Шулай да үзенең гүзәл булуына ул әле һаман ышанмый. Аның хыялындагы гүзәллек Зөләйха, Ләйлә, Зөһрә кебек илаһи затлар. Менә ул дөнья матурлыгын үзләренә җыйган илаһи гүзәллек кайда? Аның хыялындагы гүзәллек ул Ирембах. Шушы Ирем бакчасында рәхәт кичүче газәлләр. Шул төнне үк Сөйем тутай Ирембахны төшендә күрде. Ни гаҗәп ки, төш түгел иде бугай ул.
Шул кадәр чын иде ул бакча. Бакчадагы җимеш агачлары, агачлардагы сандугачлар, тутый кошлар, ефәк кебек яшел чирәм, чирәмгә сибелгән тавислар, хөт-хөтләр, бакча уртасындагы күл, күлгә коючы чишмәләр, күлдә йөзүче аккошлар, һавага су аттырып торучы алтын көпшәләр, барысы да аерым ачык хакыйкый хәятта иде. Мөгъҗиза эчендә мөгъҗиза булып, бакчада бер хәнәкә пәйда булды. Аппак сөяктән эшләнгән утыргыч көрсиләр. Ул көрсиләрнең бормалы бизәкләре, сырлары, ырмаулары саф алтыннан иде. Я Хода, бакча буйлатып фил сөяге кебек аппак аргамак килә. Атның ябынчасы гына да дөнья бәһасе торадыр. Шул аппак ат өстендә зәңгәр су келәм, келәм өстендәге иярдә шәм кебек төз гәүдәле Шәддад падишаһ утыра. Ул да аппак киемнән, башында аппак шалма, шалмасына аппак ләкләк каурые кадап куелган. Акбүз атның кыңгырау айдары да шундый ук каурыйдан ясалган. Шәддад киләсе сукмакка тавис кошы аркылы сузылып яткан. Шәддад падишаһ сак кына тизгенен тартты. Акбүз ат туктады. Тавис үз койрыгын сөйрәп алып бетергәнче, Акбүз ат урыныннан кузгалмады. Бер җирдә таптанып торды. Тавис ераклашкач кына падишаһ тизгенне бушатты. Өйрәтелгән ат Сөем тутай янында, хәнәкә ишеге турында туктады. Сөем бикә, диде мәгърур падишаһ. Син минем хәләлем. Әйдә, кил куеныма. Ирембаг сарайында безне никах мәҗлесенә көтәләр. Шәддад падишаһ кулын сузган иде, Сөем тутай ат өстендә пәйда булды. Падишаһ аны куенына алуга, Акбүз ат һавага очып менеп китте. Шул мизгелдә кемдер үзәк өзелерлек итеп янмас кыз көен уйный башлады. Баксаң, Шәддад падишаһ та бу көйне белә, бу көйне жаны белән сөя икән. Иң ләззәтле мәлдә генә Ирембаг өстендә, аларның баш очында кара кош пәйда булды. Янмас кыз көе бозылып, буталып бетте. Очып барганда Акбүз ат аска егылды. Һәм Сөем тутай үз тавышыннан үзе уянып китте. Төш күргәннән соң Сөем тутай чыннан да алмашынды. Аның теләге үзгәрде. Азагы куркыныч булса да, бу мажаралы төш аңа ләззәт бирде. Аңлата алмаслык ләззәт иде ул. Аның уйы зиһене, хыялы да, тәне бәдәне дә рәхәт изрәүдә яши башлады. Төшен ул берәүгә дә юратмады. Фалчыга да бармады. Матур әмма дәһшәтле бу хыялый вакыйганы ул иң якын ахирәте Сөмбел тайга да сөйләргә базмады. Шуннан соң ул төш юратуның файдасыз бер шөгыль икәнлеген аңлады. Юратучының күңеле булсынга, юраучы төшне яхшыга юрый. Ә чынында ни уйлаганын, төшнең шомлы мәгънәсен яшереп калдыра. Төшен яманга юраганны берәү дә сөйми. Инде дә яманга юрасалар, юраганы юш килеп, шул яманлык бәндә башына төшәчәк. Бәс, күргән төшең сер булып үзеңдә генә калырга тиеш. Сер ни кадәр эчкә яшерелсә, ул күкрәктә шул кадәр ләззәтлерәк булып сулкылдый. Сөем тутай тагын бер хакыйкатьне аңлады. Ул Сөем тутай. Мәхәббәт Юсуф төшеннән дә, гүзәлләрдән гүзәл Зөләйха төшеннән дә мәгънәлерәк төш күргән иде. Бәхетенә язмаган булса, мондый төшне мендәрең астына 1000 төрле бөти язып салсаң да күрә алмассың. Мондайын да мәгънәле төшне алтын көмешкә дә сатып ала алмассың, билләһи. Үзенчә юрады ул төшен. Бу төш Аллаһ Тәгаләдән бер хәбәрдер. Ирем бакчасы китапларда гына түгел, бу җиһанда да бар ул. Ләкин фани дөньядагы бәхет сәгадәт бакчасын эзләп табарга кирәк. Бар, эзләп тап син ул рәхәтият багын. Тутайдан син бикәгә әверелерсең, дидеме бу төш. Нәрсә турында хәбәр итә ул кара кош?
Акбүз атның Шаддат падишах вә Сөем тутай белән бергә упкынга ошуы ни нәрсәгә ишарә? Әстәгъфирулла. Ул турыда уйламауың, төшне алай юрамауың хәерлерәктер мөгаен. Ирәнбахтагы падишах Шаддат тагын төшемә кермәсме дип, ул йокы ястыгына иртәрәк ята башлады. Иңгер-меңгер төшүгә, ул үз ханәкәсенә кереп бикләнә дә түшәгенә шума. Йокламый ул. Күзен йомып, хыялындагы Ирәнбахта йөри. Чәчәкләр, кошлар белән сөйләшә. Акбүз аттагы Шаддат падишахка эндәшә. Аның үзе белән үзе сөйләнгәнен ишетеп, сарай бикәләре: "Саташа, көннән-көн алмашына бара", диделәр. Хәзер аның төп яшәеше шул сихри бакчада, Ирәнбахта иде. Тора-бара ул Ирәнбахның барлыгына ихластан ышана башлады. Шулай итеп, Ирәнбахка ирешү Сөем тутайның бөек максатына әйләнде. Әмма Ирәнбахны эзләп сәяхәткә чыгар өчен кызларга ир җегетләр генә күтәрә алырлык михнәт чигү, коллыкка төшмәс өчен кылыч айкарга өйрәнү шарт иде. Тик каян аласың андый останы? Сарай кылычбазларына сер чишү ахмаклык булса, вак мирзалар арасында исә бу эшне аңларлык, кызлар серен яшереп сакларлык җегетләр җегете, ирләр ире юк иде. Соң тапкыр далага чыкканда ул уеннарга катнашмады. Кылын ялына атланды да дала түренә чабып китеп барды. Аты бик ярсыган иде. Бара торгач, ул ак күбеккә батып туктады. Сөем тутай турсыгыннан бер уч су алып, атның ирененә тигезде. Күнчәлегеннән бер лукма ләвәш алып, атка каптырды. Кылынъял икмәкне иснәштергәләп, иреннәре белән яла башлады. "Менә шулай", диде кыз. "Менә шулай, сабыр, сабыр." Икесе дә тынычлана төште. Ул җәяүләнде. Атның тирен сыпыргалап, яна икмәк каптырды. Хәзер кайту юлын караштырырга кирәк дип, тутай яна ияргә менгән иде, аңлады ки, ул дала шүл эченә кереп адашкан. Ярар. Ни булса, шул булыр, килгән изгә басып кайтырбыз дип, ул атын борды. Әмма бераз баргач, эзләр юкка чыкты. Ком күмеп киткән иде. Ат тагын тынычсызлана, тартыла, чыгымлый башлады. Шүл өстенә төн төште. Тутайның күңеленә шым иңде. Күпме генә сызгырып, кычкырып караса да, аңа җавап бирүче булмады. Бу якта 100 чакрымнан да ким арада бер генә кышлакта юк шул. Ара-тирә шүл бүресе улаганы гына ишетелеп куйгалый. Шулай шымланып, ул бер йокымсырап, бер уянып төн кичте. Тәмам таң аткач, ияргә басып офыкка карап торганда, ул ыңгырашкандай бер өн ишетте. Тутай алак-ялак карангалап, шүлне тыңлады. Хак икән, ыңгырашу ялгыз Саксаул ягыннан ишетелә иде. Саксаул төбендә комга күмелеп бетә язган бер кеше гәүдәсе ята. Килеп җитәр-җитмәс борын Тутай иярдән комга сикереп төште дә гәүдәне аркасына әйләндерде. Кешенең йөзе ком катыш канга укмашып каткан иде. Ул турсыгыннан кибешкән иреннәргә аз гына су тамызды. Адәм күзен ачты. Сөем тутай үрелеп кенә ияргә бәйләнгән тулымын алды да, "Мә, ишеп җибәр", дип табылдык бәндәгә кымыз йоттырды. Җәрәхәтле адәмгә хәл кергәндәй булды, башын күтәрә төшеп. "Рәхмәт, җегет", диде. Сөем ялгыш ишеттем бугай дип уйлап, дәшми калды. Әмма икенче тапкыр "җегет" дигәнне ишеткәч, "Юк, мин җегет имәсмен, мин кыз затыннан булырмын", дип җавап кайтармакчы иде, теле аңкавына ябышып калды. Димәк, аны җегет кеше дип таныйлар икән. Далага чыкканда ул аягына күнчелкә кия, шәшен җыеп башлык астына тутыра. Ябынча бөркәнә, күлмәген бил тиңентен өскә күтәреп бәйли торган иде. Ихтимал, ул чыннан да үсмер җегет сыман күренәдер. "Сул якта Вахап булыр", диде табылдык адәм.
Сөйем тутай ул күрсәткән якка карады. Офыкта һич ни күренмәде. Шул тарафта. Җәрәхәтле адәм җөмләсен әйтеп бетерә алмады. Бихуш булды. Бираздан аңына килгәч, тутай аны көч хәл белән ияргә менгезде. Адәм көчкә булса да җайлашты. Сөйем тутай аның арка ягына атланды. Байтак кына баргач, офыкта кара кушкыл бер нәрсә күренде. Җитәбез, дип ыңгырашты яралы. Ваха дигәне чүлнең бер аулак почмагындагы агачлык булып чыкты. Агачлыкта алашык, бераз читтәрәк кое күренә. Алашыкта караңгы, салкынча иде. Күзе ияләшә төшкәч, тутай күрде ки, алашыкның эче киез белән эшләнгән, тышы да киез белән тышланган. Идәндәге ком балчыгына хәтле алынган, такыр, салкынча, такырга тула җәелгән. Шүл уртасындагы җәннәт иде бу алашык. Ул җәрәхәтлене тәбәнәк сәкегә яткырды, яраларын юып бәйләде, янә кымыз эшерде. Бераз хәл алгач, хаста әйтте. Туланы күтәр әле, диде. Сөйем тутай хайран калды. Тула астындагы агач капкачны ачкач күрде. Базда тулым-тулым кымыз, йомарлап корыт, дуга-дуга казы, тутырма бар иде. Бер корыт, бер казы, бер тулым алып, ул баздан чыкты. Кичерең, улаң, диде хуҗа. Тора алмам ахыры. Үзең генә сыйлан. Сөйем тутай тамак ялгагач, авыру хуҗа. Сиңа олуг рәхмәтем билгесе булсын, дип, үзен коткаручыга хәнҗәрен сузды. Куй, диде тутай. Бу хәнҗәр дөнья бәһәсе тора бит. Хуҗа шын күңелдән әйтте. Рәнҗетмә олағыңны, диде. Атаңмы юк өйрәтергә? Әллә юкса күрә карашлымы син? Аксакалымны күрмәссең? Билеңдә бу хәнҗәр булганда, затлы сөяк, асыл канлы күренерсең. Кимсетмәс ул синең сөягеңне. Сөйләшү хуҗаның актык җигәрен алды. Ул тагын бихуш булып саташа башлады. Тутай төн буе хаста хуҗаның маңгаена юеш чүпрәкләр куеп алыштырып торды. Хуҗа ыңгырашудан туктады, ләкин күзен ачмады. Ул йоклый иде бугай. Таң аткач, тутай алашыктан чыгып, тирә-якка күз ташлады. Әмма анда сондагы 2-3 саксаулдан, дия үләненнән башка һич нәрсә күренмәде. Кичен килгән тояк эзләрен ком күмеп киткән иде. 2 тәүлек фани дөнья белән бакый дөнья арасында бәргәләнгәннән соң, хуҗа кеше сыңар күзен ачты. Ачык тавыш белән су сорады. Дәшмичә генә казы белән нан җыйды, салкын кымыз эчте. Ризыктан хушлангач, хуҗа әйтте. Кемдер син, улан? Атың кайнар канлы, үзең тиле канлы. Кайсы мирза нәселеннән буласың? Ушбу сөальне Сөйем тутай күптән көтә иде. Шуңа күрә әзер җаваплы иде. Ул: Атым булыр Ак мирза, атам булыр Юсуф бай, бабам булыр Муса казый, диде. Хуҗа яна әйтте. Идегәй бәктән икән тыкымың. Күренә шул. Затлы нәселдән икәнлеген күренә. Сөягың затлы зәррәдин. Телең татлы шәкәрдин. Сөхбәтеңдә син җегет асылдырсың. Көләш йөзле, ширин сүзле, латиф сүрәтле, җиһан кайгусын дин азат булгыл. Мине коткаргучы Мирзабай. Атаң җәйләвендә бәйгеләрдә мин 3 ел элек бүз тарланым берлән алда килдем. Бәйге йилте алдым. Атым минем Абулак баба булыр. Сөйем тутай таныды. Ничә еллар Нуга елендә бәйгеләрдә баш бирмәгән, атаклы бүстарлан йөргенең хуҗасы иде бу. Һәр ярышта беренче бүләк йилте ала килгән серле баба. Аның кайда яшәгәнен дә, кайсы ырудан икәнен дә белүче булмады. Шүлдән чыга, шүлгә китеп югала.
3-нче елда узганында да Исмәгыйль мирза аның буйстарланын сорады. Серле шүл карты сатмады атын. Бәяне арттырганнан арттыра барып, Исмәгыйль мирза буйстарланга бәрабәр 2 яхшы айгыр, 2 дөя, 1 ут шагар куйды. Мәгърур баба йөргесен барыбер сатмады. Сикереп атына менде дә, шүл ягына китеп, юк булды. Исмәгыйль мирза ирене üzülердәй булып ысылдап: «Тыкымыңны кырайым!» дип сүгенде дә бәйгедән китеп барды. Шүл бабаның кайда яшәгәнен әйтүчегә Исмәгыйль мирза бик күп мал вәгъдә иткән диделәр. Ләкин әйтүче булмаган. Белмибез дигәннәр. Белсәләр дә әйтмәгәннәрдер. Аның кайдалыгын Исмәгыйль мирза белә калса, ни буласы мәгълүмдер ки, ул Шүл бабадан буйстарланны талап алачак иде. Идегәй тукымында ала да бар, кыла да бар, баба, диде Сөем тутай. Хак, диде хуҗа. Йылмаймас мирзадай фитнадар әдәмне мин очратмадым. Мәкербаз үз башын гына харап итсә, мең шөкер. Ай хайле, яманнар ил башына җилкенә. Шунысы аяныш, мирза бәй. Хаста хуҗаның гыйбрәтле хикәятен тыңлап, тагын бер тәүлек узды. Җегет сүрәтендәге Сөем тутайга дөнья гизгән ир кешенең сөйләгәнен тыңлап, сабак алу бик тә кирәк иде. Шуңа күрә аның ихтыярыннан тыш башланган җегет мирза уенын ул ялгышмыйча дәвам итәргә мәҗбүр булды. Габдел Каюм иде аның хакыйкый аты. Әмма сабый чактан ук аңа шаярып сөеп кенә Аблак дип эндәшеп йөриләр. Үләт муры чыгып, җәйләү мал кырылган бер заманда Аблак сабый ятим кала. Бер кәрванчы аны күмелмәс мәйетләр арасыннан табып алып, үзенә угыл итә. Шулай итеп аңа Тарун ата була. Сабый Аблак кәрван берлә юл күчеп, ел күчеп ничә иклим җир гизә. Аблакның зиһенен, эшен күреп, Тарун ата үгәй углы Аблакны Мисырда укырга калдыра. Юл йөргәндә хәрәмиләр кәрванчы Тарун атаның бар мөлкәтен талап алалар да башын чабып үзәләр. Шуннан соң Аблак ятим мәдрәсәне ташлап, тамак хакы өчен хуҗадан хуҗага күчеп хезмәт кыла. Хуҗаларын яклашып, ул бик күп урышларда катнаша. Шулай итеп, гомерләр уза тора. Ул бераз мая җыеп, үз тамагын үзе туйдырырдай җылкы дия асрап, бер Аллаһы Тәгаләгә сәҗдә кылып яшәргә ниятли. Шәйдәк бәктән дә, Шейх Мамай мирзадан да, Юсуф түрәдән дә ярлык алганнан соң, берәүсенеке дә булмаган шушы чүлдә үз башка тормыш корып, һич кемгә зыян зәхмәт күрсәтмичә яшәп ятканда, аның җылкыларын, дияләрен барымтага куарга килгәннәр икән дә, кылыч белән аның уң күзен чапканнар икән. Аннары хуҗа сүзен булай дип дәвам итте. Үз гомеремдә күп һөнәрләргә өйрәндем. Тылмашта мин фарсы, гарәп, төрки, туган телләрем. Шинча яхшы гәп урамын, фрәнкчә дә аңлашамын. Мәскәүчә алыш-биреш ясарга да куәтемнән килә. Кылда булдым, түрәдә булдым улан. Әмма бәхетем азатлыгым гына булмады. Ни языгым бардыр иләһем каршында. Яшь ятим, ятим түгелдер. Карт ятим, ятим. Әй, я Худам, йөрдем мин хезмәтеңдә һич карусыз. Кайчак тук булдым, күп чак аш. Илаһым, коткаргыл мине бу михнәт дин дип теләкләр теләдем. Бирде Худам миңа бу муллыкны. Шундук тартып талды. Сөем тутай каршы җавабында әйтте. Аллаһ Тәңре алмады малыңны, Аблак баба, диде. Бу угры хәрәмиләр эшедер мутлак. Син фәрештә кебек минем өчен, Ак мирза бәй. Аллаһка ирешсен кылган эшең, нөкәрлегеңне дә табарсың, диде хуҗа. Аблак баба, диде Ак мирза сүрәтендәге тутай. Син савыгырсың, аякланырсың иншалла. Мин дә нөкәрләрем белән кавышырмын. Әмма бер гызырым бар сиңа, баба.
Сөйем тутай сүзен үзді. Аблак баба әйтте. Тарықмағыл туғрысын әйт, диде. Кунак сүзен ялгады. Мин сабый, нөкерләрем дәхи артык яшьтер. Син өйрәткел безне яугир һөнәренә. Йосыф Мирза сарайында кылыч базлар асрамыймыни? Диде Аблак хуҗа. Сөйем әйтте. Яугирләр күп, әмма синең янда яшәп, сиңа аркадаш булыр идек, баба. Былай хуш күрдек, Ак Мирза алан, диде хуҗа. Алып кил нөкерләреңне. Аяклангач Аблак баба юл йөрәтеп, яшь дустын озатып калды. Ат менгән дустының шәүләсе офыкка киреп йотылганчы, ул баскан урыныннан кузгалмады. Әгәр яшь Мирза вәгъдәсендә тормаса, я булмаса аңа бер зыян килсә, шүл уртасындагы бу алашыкка һич кемнең юлы төшмәс. Бер җылкысыз, бер дөясез атна 10 көннән ул ялгыз башы киезенә ятып, жан тартачак. Менә шундый кыйсмәт тәкъдир әзерләгән аңа Ләүхел Мәхфүз. Сөйем тутайның ахирәтләре дала белән шүл кушылып аралашкан җирдә, кылын ял дулап ком дала эченә кирип киткән тирәдә киез йорт корып, казан асып яшәп ята иде. Алар әледән-әле төрле якларга икшәр-ишәр җайдак күндереп, югалган тутайны изли-изли тамам гаҗиз булып беткәннәр икән. Сау-сәламәт, көр күңелле сөйем тутайны күргәч, ахирәтләр рәхәтләнеп җылашып алдылар. Тагын бераз вакыттан соң атасы сәфәргә киткәч, сөйем тутай 30 ахирәтен дә дала түренә чакырды. Янәсе, алар ат бәйгесе узгаралар. Сәбәп ат чабыштыру түгел иде әлбәттә. Яшерен сер әйтү өчен ул шулай ахирәтләрен иркенгә алып чыкты. Сарайның күзе мең, колаклары бихисаптыр. Әйткәнеңне түгел, уйлаганыңны да ишетеп торалар. Дала буйлый ат кыздырып уйнаганнан соң алар табанлы күлгә җиттеләр. Яр чишмәсе янында туктап, сөйем тутай ахирәтләренә сафланырга кушты. 30 кыз атланган 30 ат җепкә тизеп бастыргандай бер саф булды. Сөйенеч тутай атын сафка каршы куеп, үзәңгегә баса төшеп, ияреннән калыкты. Ахирәтләрем, диде ул. Сез Йосыф Мирзаның сөекле кызы Сөйем бик тутай белән ахирәткәчә бер тән, бер жан булып яшәргә ант иштегез. Шул хакмы? Хак, без бергә, диде кызлар бер авыздан. Тутай янә әйтте. Ант ишкәннәр урында кала. Антсызлар 3 торык алга чыксын. Ике җайда кыз сафтан аерылып, 3 торык шамасы ара калдырып туктадылар. Сафның башында торучы Сөмбелтай сүз сорау билгесе итеп, камчылы кулын баш очына күтәрде. Сөйем аңа какты, янәсе, сөйлә Сөмбелтай. Сөйкемле сөяк сөйем тутай, диде ишекче кыз. Булар синең буйсындырып, тез йөгенеп янында яшәү өчен ихтияри хезмәткә килгән кызлар. 30 ахирәтем булсын, дидең. Кабул кылсаң, без хәзер 30. Тутай әйтте. Бәс алдымда җим буйлыклы Каранугай ыруының казаяк тамгалы Карышкан Мирза кызы нәргә тутай торыр. Кайсыгыздыр ул? Җирән аттагы кыз камчылы кулын күтәрде. Сөйләң, диде тутай. Кыз башлады. Җим буйлыклы Каранугай ыруының казаяк тамгалы нәргә тутай торырмын, сөекле сөяк сөем тутай. Минем өчен багышың балкыш, карашың каргыш. Алашада йөрү сиңа төс түгел, нәргәтәй, диде сөем. Аннары кыздан күзен алмыйча өстәп куйды. Сөмбелтай, кымбар атага җиткергел, нәргәтәйгә ак бәкәлне күндерсен. Башым өсте, йөзем түбән, диде Сөмбелтай. Нәргә тутай уң кулын йөрәге турысына салып, маңгайын атының ялына тигезеп әйтте. Дәрвазаңда кыл булайым, учагыңда көл булайым, диде. Сөйем тутайның карашы икенче кызга күчте. Бичара кыз каушап,
Телсез калгандай, кайтарып бер сүз дә әйтә алмый торды. Уңайсыз бу тынлыкны Сөмбел тутай бузды. Сөем тутайымыз, бу ятимә бер кыз баладыр. Төнәген ага базарда кыллыкка сатып торырлар иде. Ярлыкаң, сөекле тутай, базар кәннән аны мин сатып алдым. Кирәк үлтер, кирәк асраң. Сөем тутай җәһәт кенә Сөмбелгә бакты. 2-3 ел элек Сөем тутай сүз иярәгенә әйткән иде. Ахирәтләрем арасында җитен чәчле, күк күзле кыз булса иде, дигән иде. Шуны онытмаган икән Сөмбел. Кылың Сауфия атлы, диде Сөмбел тутай. Мәскәү йөзбашының бердән бер кызы. Кормыш сугышында атасы үлгән. Анасы Казанда Сафа Гәрәй хан хузурындадыр. Сөем тутай янә кылыйһәгә текәлде. Картайып бара торган аргамакка атланган 8-9 яшәр бер сабый аңа багып тора иде. Аның карашы хәнҗәрдәй үткен иде. Аксыл сары җылкылдаулы чәче тап урталай 2 якка аерылган. 2 күзе күк кәсәседәй фирүзә зәңгәр. Кыз әле тулып җитмәгән. Әмма якын киләчәктә 4-5 елдан соң бу бишараның гүзәлләр гүзәле булачагын сиземләп буладыр иде. Ахирәт кызлар белән күз йомдырыш уйнаганда, Сөем тутайны 28-нең берсе дә җиңә алмый. Кирәк икән, ул кеше күзенә карап, сәгатьләр буе күзен йоммый тора ала. Кем белә, бәлки кызлар тутайның күңеле булсын өчен генә җиңелгән булып, күз кабакларын алдан йомалардыр. Ләкин бу кыл кыз, Сауфия, Сөем тутайның каты карашын күзләре белән озак тотып торды. Хәтәр ярыш иде бу. Ярышта Хуҗа тутай белән аның кыл кызы тигез иде. Багышлары бер-беренең бәбәгенә кадалган. Атлары бер урында тыпырчына. Ләкин алар, ни кадәрле таптансалар да, урыннарыннан кузгалып китә алмадылар. Әйтерсеңлә атларны күзгә күренми торган нурлар бер урынга бәйләп тота иде. Сафтагы кызлар да хафаланып пышылдаша башлады. Ахирәтләр икесе өчен дә җан ата иде ахрысы. Сөем тутай җиңеләчәген сизде. Дала җиле аңа бәреп исә. Сауфиягә арка яктан иде. Сөем тутайның күз бәбәкләрендәге дымсулык кипте. Күзенә яшь килә башлады. Күз кабаклары үзләреннән үзләре кагылып алды. 2 күзеннән борчактай 2 зур бөртек яшь тәгәрәде. «Ишекчем Сөмбелтай!» дип гайре табигый тавыш белән кычкырды Сөем тутай. Аның авызыннан мондый хәтәр өн ишетмәгән Сөмбелтай әллә каушаудан, әллә ялгыш кына атының 2 як бөеренә үзәңгесе белән тибеп алды. Ярсу ат ыргылып сафтан чыкты. Сөмбелтай тизгенне кайырып атын Сөем тутай янында туктатты. «Мин тыңлыйм, тутай», диде ул. Аңа каршы Сөем тутай: «Кымбат ата Сауфия атлы бу кыз балага арандагы иң яхшы атны бирсен», диде. Арадагы иң яхшы ат Сөем тутайның үзенеке, ерак юлга чыкканда куш итеп алып чыга торган Җөргетай иде. «Җөргетайнымы?» дип кайтарып сорады Сөмбел. «Әйе», диде тутай. «Җөргене Сауфиягә багышлыйм». Тутайның бу кылмышын сафтагылар аңламады. Нигә кирәк бу мәгънәсез юмартлык? Сатып алынган кәфирәгә ярамаганмы яудан кайткан кара байыр, дип уйладылар алар. Сөмбел аңлады. Сөем тутай җиңелүеннән нишләргә белми иде. Шуңа күрә дә бу оятны, бу ашуны басар өчен ул нинди дә булса гадәттән тыш бер эш кылырга тиеш иде. Икенче яктан, Җөргетайның берсенә дә тәтемичә, кичә генә сатып алынган кыл кәфирәгә насыйп кылынуы кызлар эчендә көнчелек кортын уятып җибәрде. Тутай моны сизде. Шул кортны басар өчен ни дә булса эшләргә кирәк иде. Ул атын бер урында бетереп алды да көчле тавыш белән: «Нәргәтәй вә Сауфия, һәр берегез минем белән бер тән, бер җан булып яшәргә
Ант эчәргә сез әзерме? Кызлар әзер иде. Сөйем тутай Сөмбел ахиретенә какты. Ант эчү йоласына әзерлек башланды. Суны бүлгергән җылкыларга су эчергәч, Сөмбелтай аларны далага җибәрергә боерды. Кызларның бер өлеше шатыр корып, дәстәрхан җайларга кереште. Ике кыз ике якка сакка басты. Уенчы кызлар саз, шыңгырак, сорнай, кыл-кубызларын көйләргә тотынды. Ализәк белән Бадамгөл Сөем тутайны да, ант эчәргә тиешле кызларны да шишендерә башлады. Сөем тутайның кул ишарәсе вә Аллаһы Тәгаләнең үзенә тапшырдык дип әйтүеннән соң, уенчылар бердән янмас кыз көен башладылар. Сорнайның кискен тавышыннан, шөлдерле шыңгыракның шапылдавыннан куркып, камышлар арасыннан киек каз үрдәк чыгып очты. Бакалар бер-бер артлы суга чумды. Ялгыз шелән дә сунарын ташлап, дала ягына ашып китте. Шул чак Сөем тутай уртага чыгып басты. Атлап чыгу түгел иде бу. Аккош кебек йөзү иде. Кешегә күрсәтү өчен түгел, ахиретләр алдында киезләнү дә түгел. Үз рәхәте, күңел ихтыяҗы өчен, онытылу өчен, бу дөньядан азмы күпме ваз кичеп тору өчен эшләнә иде бу тамаша. 30 кызның 30-ы тиң сихер эчендә. Сөем тутайда ни өчен мәйданга чыкканын бөтенләй оныткан диярсең. Ул әкрен салмак бии шишенә башлады. Көйнең айрата моңлы бер мизгелендә былай да нечкә билен үзәрдәй булып кысып торган кошагын шиште. Икенче якка әйләнгәндә, Сөем тутай моны әллә ялгыш, әллә юри эшләде, кошак алтын укаларын җемелдәтеп шатыр ягына ачты. Шатыр янындагы кызларның берсе аны кадерләп төреп алдына салды. Бераз биегәч, тутай күлмәгенең көмеш каптырмаларын берәм-берәм ышкындырды. Бетерелгәндә, изүләре шишелгән күлмәк кабарып, җәелеп китте дә, һавага күтәрелеп, кош кебек җилфердәп, салмак кына тамашачы кызлар өстенә төшеп кунды. Шәш бавын кай арада шишкәндер, куе кара, озын толымнары таралып, гәүдәсен каплаган иде. Ул да булмады. Шул кара шәш пәрдәсе артыннан кызлар тарафына эчке күлмәге дә чыгып очты. Тутайның тәнендә колагы очындагы алкалар, муйнындагы мәрҗән муенса, ике беләгендәге беләзек, бармакларындагы йөзекләрдән башка һич нинди кием салым әсәре калмады. Менә ул җиргә чүгәләде. Шәше шүмәләдәй булып гәүдәсен каплады. Уенчылар бер генә тын туктап тордылар. Аннары сулыш алгач, ишетелер-ишетелмәс кенә кыл-кубыз уйнарга тотынды. Кап-кара шәш шүмәләсенә жан керде. Сөем тутай әкрен генә калыкты, кинәт башын чайкап, шәш болытын артка ташлады. Бер мәлдә аның күкрәк алмалары киндек ноктасы чагылып алды һәм кара шәш белән капланган гәүдә уенчыларга, тамашачыларга арка куеп, әкрен генә күлгә кереп китте. Ант эчүче кызлар да шушы йола биюен кабатларга тиеш иде. Сөмбелтай какты. Уртага Нәргәтай белән Сауфия чыкты. Бию тамамында алар да су кыйнырга күлгә керделәр. Алар артыннан анадан тума шишенеп, барча кызлар да суга чумды. Ул бу булмагай дип каравылга куелган ике кыз гына ярда ат өстендә торып калды. Табанлы күлне кызлар бик тә сагынганнар иде. Рәхәтләнделәр генә, истирахат алдылар. Ахиретләренең шыршуына, су шәшрәтеп зиңгелдәтеп көлгәннәренә, күлне айкап йөзгәннәренә төптә йоклап ятучы су иясе уянмасмы? Гап-гади бер көн. Кояшы да, камышлар да, су да шулук. Ләкин бигүк гади дә түгел бугай. Узар гомер, үтәр еллар,
Язмыш кыйсмәт бу гөнаһсыз сабыйларны төрле тарафларга бәрер сугар, һәм җәбер хыянәт, кара кайгы, әче хәсрәт баскач кына алар табанлы күлдә су коенганда бәхетлеләрдән бәхетле булганнарын аңларлар. Булдымы соң ул табанлы күл буендагы рәхәтият дип көрсенерләр. Ә хәзер алар өчен бу гадәти бер йола. Антлашу алдыннан чистарыну, тән сафландыру гына. Судан иң беренче сөмбел, ализәк, бадәмгөл, татлы бик тутайлар чыкты. Алар артыннан 2 кыз чыгып, каравылны алмаштырды. Сактагы кызлар ат өстеннән үк суга сикерделәр. Сөмбел кушуы белән кызлар мәйданчыкка тире чыгарып салдылар. Тире өстенә киез көрпә, көрпә өстенә затлы келәм җәйделәр. Судан чыкканда сөем тутайның аяк астына күл буеннан келәмгәчә тире җәеп сукмак салдылар. Судан чыгуга тутай тире сукмакка басты. Татлы бик зур кытыршы сөлге белән тутайның юеш чәчен корытып сөртте. 2 кыз тутайның табаннарын чүпрәк белән киптерде. Мөтрипче кызлар тагын баягы көйне уйнарга тотынды. Сөем тутай сукмак буйлап килде дә келәмгә тезләнде. Соңра Нәргәтай белән Сауфия дә нәкъ шулай эшләде. Мәрхәбә, диде Сөмбелтай. Нәргә тутай белән кол Сауфия икесе бер юлы сүз башлады. Мәшһүр Юсуф Мирзаның кызы Сөем тутай белән ахирәткәчә бер тән, бер җан булып яшәргә ант ишәбез. Бу антымны бозсам, Аллаһ суксын. Сөем тутай ихтиярыннан башка кияүгә чыкмаска, аның гызырыннан битәр бер кайшанда аннан аерылырга теләк белдермәскә, Аллаһ Тәгалә исеме белән ант итәм. Матрипчылар көчлерәк уйный башлады. Татлы бик Сөем тутайга хәнҗәр сузды. Бу мәрхүм Сөен уланның төсе, затлы хәнҗәр иде. Сөем тутай акрын гына сузылып хәнҗәрне алды. Дугамы, әфсенме укып, тиз-тиз талпынып, хәнҗәр ұшы белән күкрәгенә 2 җәрәхәт ясады. Борылып карамыйча гына ул хәнҗәрне татлы биккә бирде. Уенчылар бәрабаннарга катырагырып, кылларга ныграк ширтеп, сырнайга көчлерәк өреп уйный башлады. Тез өстендәге 2 кызга Сөмбелтай ишарә ясады. Нәргәтай сул имчәктән, Сауфия уңысыннан сызылып чыккан канга иреннәрен тигезделәр. Йотыш кирәк, диде Сөмбелтай. Ант эчүче 2 кыз Сөем тутайның тамчылап тамган канын йотты. Кызлар күкрәктән аерылганда Сөемнең тәнендә бер нинди кан тамчысы да, бер нинди җөй дә күренмәде. Шул чак Сөмбелтай әйтте. Менә хәзер сез сөйкемле сөяк Сөем тутайның ахирәтләре, диде. Сөмбелтай ахирәтләрне 2 сакчыдан кала шатырга дәште. Келәмнәр өстендә бай дәстәрхан, салкын кымыз, салкын буза, йөзем суы, җиләк җимеш, казы, нан ләвәш әзер тора иде. Бик күңелле узды бу мәҗлес. Сөем тутайны танырлык түгел иде. Ул җырлады, биеде, рәхәтләнеп, Юсуф Зөләйха кыйссасын тыңлады. Бусын Сөмбелтай гаҗәп оста башкарды. Сөем үзе дә мәшһүр дастаннардан кыйтгалар әйтте. Мәҗлес азагында Сөем бик тутай аяк үрә торып, тантаналы аваз илә булай диде. Ахирәтләрем, ерак сәфәргә әзерләнегез. 3 көннән, ягъни шимбә көн, без куш атларыбызны алып, Ирембахны эзләргә чыгабыз. Кызлар ошаудан, уеннан туктап калды. Бу бик зур яңалык, көтелмәгән хәбәр иде.
сынар өчен генә әйтмәдеме икән тутабыз дигәндәй, ахирәтләре Сөем тутайга аннан бер-беренә карашып алдылар. Әмма Сөемнең чырае үтә дә җитди вә тәвәккәл иде. Ялгыш әйтмәдем, диде тутай. Бөек максатым рәхәтият иле, гүзәллек бакчасы Ирән багны эзләп табу. Бар ул җиһанда Ирән бакчасы бар. Иншаллах, ахирәт җәннәтенә өлгерербез. Суфилар сүзе, бу дөнья ыжмахында яшәп калыш лазымдыр. Ирән багны мин табармын вә гомергә шунда калырмын. Сәфәр ерак, озын-узак булыр. Курыкканнар, теләмәгәннәр хәзер үк әйтсен. Андыйлар биредә калыр. Үпкәм югаларга. Аллаһ шаһид. Әмма юлга чыккач, бер кем дә кире борыла алмый. Уйлагыз. Кызлар ахирәтләр уйлап тормады. Бөтенесе дә дәррәү дәрт белән «Без бергә!» дип кычкырды. Аллаһы Тәгалә хәерле кылсын, диде сөйкемле сөяк Сөем бик тутай. Без һәр кем мәргәнлеккә өйрәнергә, кылыч айкарга, аркан буганак ташларга, пычак уйната белергә тиеш. Бу эшкә мин бер кылычбаз йолладым. Дала түрендә аулакта ул безне яугирлеккә өйрәтер Хода кушса. Без бергә тутай, диде ахирәтләр. Менә шуннан соң алар сарайдагылардан яшереп кенә сәяхәткә әзерләнә башлады. Сөем тутайның соңгы көннәрдә айруча көр күңел белән йөрүен сарай бикәләре үзләренчә юрадылар. Алар сүзен сүз итеп, Юсуф Мирза Сырхау кызы белән аталарча, түрәләрчә каты сөйләшкән. Кызын бизәнеп ясанып, күңел ачып яшәргә күндергән янәсе. Димәк, Сөем тутайга озакламый яучы димчеләр килә башлар. Ихтимал, бу турыда Мирза үзе дә якыннарына әйткәндер. Якыннары үз якыннарына, тегеләр хатыннары колагына төшергәндер. Шул рәвешле маллар кышлауга кайткач, Юсуф Мирза кызы Сөем тутайның туе була дигән хәбәр тиз таралып, тутайның үзенә дә килеп иреште. Әмма иртәрәк куанган икән сарай халкы. Көннәрдән бер көнне Сөем тутай белән 30 ахирәте дала түренә ат юрттырга киткән җиреннән әйләнеп кайтмады. Бер тәүлек көттеләр, 2 тәүлек. Сарайда хәүфләнүче булмады. Сөем тутайның сәйер гадәтләренә күнеккән бикәләр дә, сарай агалары да, араннар хуҗасы Кымбат ата да, тутайның дала эчендә куна калгалаганы күп булды. Кайтыр, диделәр. 10нчы көндә дә кайтмагач, сарай эченә шом иңде. Сораштырдылар, як-якка чапкыннар күндерделәр. Кәрванчы, юлаучы, шабан көтүче халкыннан, күчүче узгынчылардан тәфсилләп белештеләр. Юк, югалганнарны күрүче, белүче булмады. 31 җайда кыз дала эченә кереп, җир йоткандай юкка чыкты. Юсуф Мирза сәфәр сәяхәттән кайткач кына мәсьәлә бераз ачыкланды. Сарайда тәхет диван ханәсендәге көрсидә Юсуф Мирза атакайма дигән язу ята иде. Язу төрелеп, чит ятлар ашып укымаслык итеп, җеп белән бәйләнгән. Җепкә балавыз сылап, Сөем тутайның балдак мөһере басылган. Соң ұшы балык җилеме белән ябыштырылган иде. Мирза җепне өзеп, балык җилемен куптарып, кәгазьне сүтте. Аллаһы Тәгалә гыйнаяте илә тәкъдирем кодрәте берлә 10 улыслы Нугай иленең улуг мирзасы атам Юсуф түрәгә дип башлана иде язу. Моңарчы итәгатьтә булган кызың Сөем тутай бүген шайтан кытыртыгы белән түгел, үз кытыртыгы ихтиярына буйсынып, атасы сүзеннән чыкты. Сөйкле атакаем, Аллаһ хакы өчен мине эзләмә. Син ушбу сатырларны укыганда, мин ахирәтләрем илә ерак сәфәрдә булырмын. Насип булса, бер кайтырмын. Дугагыздан ташламагыз.
Хода хакына кызыңны ярлыка, атакай. Бу битикне Юсуф Мирза кызы Сөйем Тутай язганлыкка шаһит итеп, балдак мөһиреме сугам. Хатны укыгач, Мирза уйга калды. Кыз бала харап булмагае, юл өсте тулы хәрәмиләр юлбасарлар. Хәер, Сөйем Тутай югала торган бала түгел. Исән сау кайтыр, Аллаһ буйырса. Кызының язуыннан Мирза бик канәгать иде. Сөйем Тутайның кулы гаҗәеп матур. Сарайшыкның атаклы хаттатлары, мәшһүр бахшылары белән ярышырлык. Сүзләре, тәгъбирләре алтын сарай ханнарыныкыннан бер дә ким түгел. Шулай итеп, Улуг Мирза Юсуф Сөйем Тутайны эзләтмәде. Ул ничек тели, шулай булсын дип карар кылды. Ахирәтләре белән Табанлы күл янында 1-2 көн истирахат кичергәч, Сөйем Тутай кинәт кырысланды. Аның кызлары як-яктагы кышлаулар, шәһәрләргә барып, базар сөйләменә колак салып, шымчы булып йөреп кайткан иде. Жылкы дия көтүен Исмагыйль Мирза кешеләре Ак Урданың бу як җәйләвенә куган икән. Хәбәр өстенә хәбәр өстәлә торды. Озак та узмады, Исмагыйль Мирза дала җәйләү җыеннарындагы бәйгеләрдә катнашып, яңа аты Шуерташ белән гел алга чыга башлаган ди. Имештер, ул Шуерташны 100 алтын, 5 жылкы, 3 дия биреп Шүл бабадан алган. Әмма ни сәбәпле соң Шүл баба бу бәйгеләрдә үзе катнашмый? Анысын беркем дә белмәде. Сөйем Тутай ашу белән әйтте. Шуерташ түгел атның исеме, Бүстарлан. Борынгы бабам Идегәйнең Бүстарланы шәрәфенә шулай аталган ул. Бу сүзләрне әйткәндә, Сөйем Тутай хәнҗәр үткенләп утыра иде. Ул кинәт торып басты да, сәбәп сылтавын аңлатып тормастан, кап-кара 2 толымын кисеп ташлады. Шулпылары, авыр көмеш тәңкәләре шәш бауларыннан кутылгач, Сөйем Тутайның башы алга иелә төште. Ах, итте кызлар. Бары тик берәү генә, Сөмбелтай гына тыныч иде. Ул аңлаган иде инде. Сөйем Тутай шүл эшеннән чыкканда ук үзен җегетләр шәрәк тота иде. Башка кызлар аны-моны абайлаганчы, Сөмбелтай да тылымнарын кисеп атты да, кияүгә чыгасым булса, Тутайыбыз шулай фәрман кылса, 5 елда шәш янә үсеп җитәр, диде. Сөмбелтайның бу сүзләре кызларга нык тәэсир итте. Ахирәтләре шыр-шу килеп бер-берсенең тылымнарын кисә башладылар. Күз ачып йомганчы, Сөйем Тутай каршында 60 тылымнан тау өелде. Кемдер шын күз яшьләре белән җылый, дөнья бәһәсе торырдай тылымы белән саубуллаша, кемдер авыр калын йөктән кытылуына җиңел сулый иде. Карагыз, диде Тутай. Ул шулпыларны, филисәләрне тагарга шәш юк. Димәк ки, мондагы көмеш безгә хәзинә булачак. Шәш булмагач, алка сырга нигә кирәк? Ул үз алкаларын, беләзекләрен салып, күн тубалга ташлады. Кызлар да шулай эшләде. Тубал арты тубал затлы мал белән тулды. Бары бер кыз гына баскан урыныннан кузгалмады. Ә син, София ахирәт, диде Тутай. Сөмбелтай ялангач хәнҗәрен тотып, Софияның 2 тылымын ушына урап, Сөйем Тутайга бакты. София бишара тезенә төшеп, башын җиргә тигезердәй булып, сүз башлады. Тутакаем, Мирза бикәшкәем, зинһар, миннән ир ясамаң, калсын шәшем. Анам төсе ул. Арагызда булсын һич югы 2 тылым. Табаныңда туфрак булайым, тирләгәндә әтрәк булайым, ятканыңда түшәк булайым, кисмә шәшемне. Хуш, диде Тутай. Шулай хуп күрдек, калсын. Сөмбел теләр-теләмәс кенә кулына уралган тылымны сүтте дә, нидер мыгырдап, читкәрәк китеп,
үзенә эш тапкан булды. Хәнҗәрен кынысына тыгып, Сөем тутай әйтте. Сафланыгыз, диде. Барча кызлар бер булып кылдай мәйдан тарттылар. Җиңеләеп калган башлар тик тормый, алак-ялак быргылана. Һәр кем алсын үз тылымын, диде тутай. Яу шапканда тылымнар арка як муенга куелсын. Дошман кылычыннан безне үз тылымыбыз саклар. Ахиретләр кайсы кая ташланган тылымнарын алдылар. Тутай үз тылымнарыннан аркан ишеп биленә урады. Бу эшеннән ул бик канәгать булды һәм яна әйтте. Колакларыгыз торсын, диде. Бу сәгатьтән мин Сөем тутай түгелмен. Мин Ак Мирза булырмын. Сөмбелтай тутайның ни әйтергә теләгәнен бик тиз аңлап алды һәм бу сәгатьтән мин Сөмбел тутай түгелмен. Мин Таһир Мирза торырмын, дип кычкырды. Сафтагылар моны уенга санап, һәр берсе үзенә җигет исеме сайларга тотынды. Ализәк тутай Галибәк, Бадамгөл Бахрам булды. Келәмче Татлыбик Бик Булатка әверелде. Бары тик Сауфиягә генә үз исеме калды. Ахиретләр исемнәрен генә түгел, тышкы сурәтләрендә үсмер җегетләрчә үзгәртте. Сауфиядан башка һәр берсе дә күнелтан итек кигәч, тупас йоннан баскан ябынча бөркәнгәч, ат менеп, камчы сабын биергә терәп, базык тавыш белән сөйләшә башлагач, гел дә хәтәр җегеткә охшап калдылар. Бу эштән бар да канәгать иде. Алар далага якын базардан мул итеп казы, корот, кызыл иремчек, каклаган ит, туз, капшыклап он ярма сатып алдылар. Корал ярак базарыннан кылыч, сөңге, ук җәя юнәттеләр. Шул тәгам вә кирәк яракларны төяп, алар далага кайтты. Даладан Шүлгә булды юллары. Шүл бабасы Габделкаюм офыкка багып яшь дустын көтте. Зарыгып көтүе озакка сузылгач, ул хафага төште. Хафасы кара шомга әйләнде. Соңгы чыгуында ул офык белән шүл тоташкан җирдән сузылып кәрван чыкканын күргәч, кычкырып әйтте. Затлы сөяк Ак Мирза сүзендә торды иншалла, диде. Бабаның сыңар күзеннән сыңар яшь чыкты. Аның куанышы олы куаныш иде. Шүл уртасында әдәми зат күрү дуадак Абылак өчен куаныш кына түгел, бәхет иде. Абылак казан асып җибәрде дә кәрванга каршы китте. Шүл баба Абылакның алашыгын уртада калдырып, янәшәгә Ак Мирза тирмәсе кырдылар. Калган җегетләр өчен киез йортларны урам-урам итеп тезделәр. Баксаң, кичек кенә бер авыл хасил булды. Тирмәләр кырылгач, атлар сыйлангач, утлауга куелгач, тәгамнар салкын базга урнаштырылгач, мәҗлес җыелды. Ак Мирзаның иркен ак тирмәсендә ашап-эчеп, җырлар әйтешеп, уенчы мутрипчыларның матур моңлы көйләрен тыңлап, барысы да мәҗлес күрке булды. Абылак баба яшәреп китте сыман. Ул җитез көр күңелле иде. Кырыс вә эшлекле. Кичләрен җыру дастаннар тыңлап күңелен эчкәрә торган бабаны көндүзләрен алыштырып куялар диярсең. Яу иренең һөнәре авыр ул, уланнар, дип сөйли Абылак баба. Аның өчен хәзер үк ризыкны киметергә, билбау кышакларны кысыбрак бәйләргә, әлсерәгәнче күнекмә ясарга, сусыз атна 10 көн торып карарга кирәк. Озын юлда бөртек тәгамсез, тамчы сусыз калгач, атыңның муенындагы тамырын ашып, 2-3 кәсә канын эчеп, ничек аш үлемнән кытылырга була? Аны да үгрәнерсез. Җәрәхәт алып сөрлеккән аттан ничек уңай йыгылырга, ыргып шапкан атка ничек атланырга? Үзем күргән, үзем белгәннәрнең барысын да үгрәтермен. Абылак баба белән ахиретләр яу һөнәренә өйрәнергә Шүлгә далага киткәч, тирмәләр янында Сауфия тутай гына кала. Ул 30 үсмергә вә карт остазга аш пешерә иде.
Бик авыр иде бу тормыш үсмерләргә. Аблак баба һич кемгә тынғы бирми. Шиллә дими, җил тузан дими, уланнарны башлап 3 сәгать, соңра арттыра барып, яу шабу һөнәренә өйрәтә. Суйырылган тиреләрен, суйылган бармакларын ялый-ялый, кызлар остаздан яшереп кенә җылап талгалыйлар. Аларның эшләре суырылды, яңаклары эшкә батты. Кичке уен мәҗлесләр онытылды, ахирәтләр шәфәк сүнү белән арып-талып тирән йокыга талдылар. 3 ай дигәндә кызларны танырлык түгел иде. Кылыч, сөңге сабы, аркан тотып куллар сөялләнгән, тавышлар карлыккан, аяк атлаулар үзгәргән. София шуны үз алдына искәрде. Тутайларны тутай димәссең. Сафта торганда да алар тезләрен, балтырларын кушып түгел, җегетләрчә ботларын айырып баса торган булып киттеләр. Бираздан Аблак баба янында София кыз белән Бикбулатны, татлы бикне калдырып, 28 җегет белән Акмирза каядыр сәфәр чыгып китте. Аларны озатып кергән София: "Шын яугирләр диярсең", диде. Бикбулат кызның кабыргасына төртте. Тегесе, хатасын аңлап, 2 ушы белән авызын каплады. "Шын яугирләр булгач", диде Бикбулат. Аблак баба мыйгы астыннан гына елмаеп куйды. Җен җегетләре. Ун санлы нугаиле аякка басты. Тирмәләрдә, отау йортларда, кәрван сарайларда, кала өйләрендә берсеннән-берсе шомлырак, берсеннән-берсе сәйрәк хәбәрләр йөрде. Имештер, дала буйлап бик тә хәтәр ләшкәр йөри икән. Ниндидер билгесез, үтә дә гаяр яугирләр, җенле җегетләр барымталап мал куа, мал белән бергә мирза хатыннарын, бай бикәчләрне дә әсир итеп алып китәләр икән дә, Җидесу базарларында куллыкка саталар икән, ди. Шулай сөйләде халык. Булары онытылырга да өлгермәде, дала буйлап йөрүче ул җенле җегетләр гел дә барымташлар түгел икән. Алар мохтаҗларга ярдәм итеп, йортсызга йортлык киез, шаңгырак, киерге ташлап китә, атсызга җылкы калдырып китә. Кеше малын талаучы барымташларның үзләрен пыр туздыралар икән, дигән хәбәрләр дә таралды. Җен җегетләрен тотарга олы гаскәр тәртипләп, үлемнән курыкмас ир җегетләр күп тапкырлар яуга чыкты. Пускын ләшкәрләр куеп та сагалап карадылар, ләкин теге җен җегетләрен кулга төшерә алмадылар. Пускын ләшкәр аларны сагалап, көн утыра, төн утыра, атна 10 көн утыра да буш кул белән кайтып китә. Ул арада җен җегетләре искәрмәгән бер җәйләүгә төшеп барымташларны кырып, малларны хуҗасына кире тапшырып, юк булганнар. Алар Исмәгыйль мирзаның вә аның әтраманнарының араннарындагы җылкыларында кире куып киткәннәр ди. Ни гаҗәп, җен җегетләре ай күрде, кояш алды дигәндәй, бер кунышта 2 көн тормыйлар, кубып китәләр дә эссез югалалар ди. Әле генә аларны җаекта күргәннәр, күптә узмый Идел тамагына барып чыкканнар да Касыйм ханның бер өлеш малларын куып алып киткәннәр ди. Исмәгыйль мирзаның күңеленә шом төште. Шом башта салкын боз булып күкрәк авызын туңдырып торды. Аннан соң салкын шом кайнар үч дулкынына әйләнде. Ул даладагы вак җәйләүләрдән нәсел-нәсәпсез, яклаучысызларның җылкы диясен барымтага алып, 100 меңнәре белән Мәскәүгә куа да Василий князгә, боярларга сата.
Идел атауындагы жәрминкәгә дә иң күп жылқыны Исмәгыйль Мирза кешеләре китерә. Каян килә ул жылқы көтүе Исмәгыйль Мирзага? Алучылар сорашып тормый. Дала кешеләре белә, барымтага алынган маллар алар. Эшләр булай барса, Йылмаймас Мирза жылқы белән генә түгел, әдәм белән дә сату итә башлаячак, дип сөйли башлаган иде халык. Әмма айга кулы җиткәндәй кыланучы Исмәгыйль Мирзаның кикриге шинде. Соңгы айларда аның әтраман җегетләре барымтадан буш кул белән кайткалый башлады. Хәтта аның үз малларын да куып киткәләделәр. Бу җен җегетләре эше генә дип уйлады ул. Барымтага алган соңгы жылкыларны урысларга алып барып, күп табыш казангач, шул табышны юып, рәхәтләнеп бәйрәм иткәч, җен җегетләрен тотарга, кырырга, тереләй җиргә күмәргә ул үзе чыгачак иде. Җен җегетләренең башлыгы Ак Мирзаны исә тере килеш тотып, Мәскәүгә бөек князь Василийга коллыкка сатачак иде. Ләкин тормыш аңа бөтенләй башка язмыш әзерләп куйган икән. Исмәгыйль Мирзаның Самар кичүенә Җигүле тауга таба бихисап жылкы куып барганын белгәч, җен җегетләренең башлыгы Ак Мирза гаскәрен 4-кә бүлде. Һәр бүлектә 7-шәр җен җегете булып, алар барымтачыларны 4 яктан урап алырга тиеш иде. Үзләрен күп дип белгертер өчен тузан болыты куптарырга, моның өчен далада утлап йөрүче 10,000 башлык куй көтүендә файдаланырга булдылар. Кичүгә бер күчем ара калгач, Исмәгыйль Мирзаның төп гаскәре кечкенә урманга кергәч, шушы 4-кә бүленгән җен җегетләре үз эшләрен башкарырга тотынды. Алар куй көтүен куып алып килделәр дә тузан бураны куптара башладылар. Ак Мирза 3 ярдәмчесе белән моңга яктан торып, урман авызында Исмәгыйль Мирза каршына чыкты. Аларның авыз борыны кара чүпрәк белән каплаулы иде. «Тукта!» дип кычкырды Ак Мирза. «Кузгалма!» Исмәгыйль Мирза гаскәре туктады. «Кем син? Юлымны кисәргә нә хакың бар?» диде Мирза. «Без җен җегетләре!» диде Сөем Тутай. «Мин Ак Мирза!» Исмәгыйль Мирза билбавыннан табанчасын суырып чыгарган иде дә, куаклар артында посып утырган мәргән өлгеррәк булып чыкты. Ук килеп тиюгә, Мирза кулындагы утчагар шәшерәп очты. Исмәгыйльне курку биләде. «Кузгалма, Мирза!» диде җен җегете. «Сез урауда! Әнә кара, минем җен җегетләрем, һәр куактан һәр кешеңә унар ук төбәгән!» Юлдан бераз эштәрәк посып торган Сөмбелтай белән Нәргатай куакларга бәйләнгән бауларны тартып алдылар. Куаклар хәрәкәткә килгәч, Исмәгыйль Мирза тагында курка төште ахры, як-ягына каранып алды. Моны сизеп, Ак Мирза сүзен дәвам итәрәк: «Минем бер ишарәм!» диде. «Сездән иләк кенә калачак. Әнә кара, Муса казыйның мордар баласы Исмәгыйль Мирза үр артында күтәрелгән тузан болытына. Минем 100 меңлек ләшкәләрем офыкны томалап килә». Исмәгыйль Мирза да, аның әтраман куштаннары да 4 яктан 4 офыкны томалаган тузан болытын күреп, бөтенләй коелып төштеләр. «Исмәгыйль Мирза, жылкы көтүеңне, Шүл бабасы Абулак картны үтереп алган мәшһүр Бустарланны да ташлап, кире борыл. Шарт хәзер үк үтәлмәсә, гәүдәләрегезне туфрак белән тигезләр өчен өстеңнән 10 мең жылкы җибәрәчәкмен. Малыңмы, җаныңмы?» Ак Мирза янындагы җен җегете быргы кычкыртты. 4 яктан 4 быргы шушы хәбәрне кабатлады. «Бер!» диде җен җегете. Исмәгыйль Мирза атлардан төшәргә ишарә бирде. Ул иярдән төшүгә кемдер әши итеп сызгырды. Быргылар уйный башлады. Иярләре бушаган атлар дала ягына ыргылды. Җен җегетләре жылкы көтүен далага куып алып китте. Исмәгыйль Мирза белән җәяүле каравыл гаскәре буш кул белән басып калды.
Шулай итеп, Масайолы Исмагил мирзаны да төп башына утыртучылар табылды. Ул Жәрминкә юлыннан үз җәйләвенә җәяү кайткан ди. Хурлыклы бу хәбәр бермә-бер арттырылып, Исмагил мирзаның үзәгенә үтәрдәй мыскыллы сүзләр белән укмашып, телдән телгә, җәйләүдән җәйләүгә күчеп йөри башлады. Байтак җир киткәч, җен җегетләре җылкы явын дала уртасында туктатып, иркенгә куйдылар да, булай киңәш иттеләр. Як-якка хәбәр таратырга кирәк. Тамгаларыннан танып, үз малларын алып китсеннәр, диделәр. Шулай иттеләр дә җен җегетләре, Аблак баба хакы булган җылкылар белән берничә дөяне куып, шүл эченә кереп, юк булдылар. Яшь яугирләрнең исән-сау кайтканнарын күреп, Аблак баба бик куанды. Бик Булат татлы бик белән София кыз да шамасыз шат иде. Аблак баба иң беренче Бустарлан белән күреште. Мәхлук димә, атта хуҗасын күргәч, дәртле кешнәде. Аблакның кытыршы учларын иснәде, ялады. Шүл бабаның күзендә яшь бөртеге ялтырап киткәндәй булды. Ялтырады да юк булды. Аны Бустарланнан башка бер җан иясе дә күрмәде. Хуҗа баба Бустарланның тизгенен Сөем тутайга тоттырды да әйтте. «Алың, Бустарлан синең мал!» диде. «Әйя!» диде тутай җегет. «Бу ни кылмышың, Аблак баба?» Хуҗа баба бәхәскә урын калдырмаслык итеп кискен әйтте. «Бу синең мал! Ал, Ак мирза балам! Миңа 10 баш бия белән 6 дөя җиткән. Кандагайым тузган, иярменәр заман узган». Шуннан соң Ак мирза Сөем тутай сәфәре саен ат алмаштыра, сәфәре саен яңа чабышкы ярли башлады. Кылын ял белән йөреп кайткач, Җөргетайны ала, Җөргетай ял иткәндә Бустарланга атлана. Зур җиңүне 3 көн бәйрәм иткәннән соң, җен җегетләре тагын ауга киттеләр. Җаек белән Илек сулары кушылган җирдә барымта кайтарганда, аларның юллары уңмады. Барымташы ирләр күбрәк иде. Ахирәтләр кире борылырга мәҗбүр булды. Бахрам мирза Бадамгил тутай бу сугышта һәлак булды. Батыр ахирәт Бадамгил тутайны бик узак бузлап җылап, олылап җирләделәр. Урыны җәннәттә булсын. Шул кайгы эчендә йөри торгач, алар бер кунышка туктадылар. Далада шатыр корырлык түгел, каты җилдә атлар да көчкә басып тора иде. Куныш хуҗасы аларга ятак урын, кымыз биреп, казаны белән ит пешертте. Куныштагы башка юлаучылар Шәүлә кебек өнсез-сүзсез җегетләрне күреп, шыш-пыш сөйләшә башладылар. Бөтен куныш йорттан бөтен кышлакка сүз таралды. Атаклы җен җегетләре Ташбәргән бидә кунакта икән. Ак мирза да җен җегетләре дә ит кымыздан соң айрым тирмәдә тирән йокыга чумганнар иде. Шулай да Сөем тутай янында гына кемнеңдер еш-еш сулауына сискәнеп уянып китте. «Таһир, синме?» диде Сөем тутай. Еш сулаучы кемдер кайнар сулышы белән пышылдады. «Таһир түгел», диде. «Бу мин, куныш хуҗасы Ташбәргән би кызы Айсөлек». «Нә кәрәк сиңа, Ташбәргән би кызы Айсөлек?» диде Сөем тутай. «Бөтен куныш халкы сөйли. Син җен җегетләре патшасы Ак мирза икән. Мин сине төшемдә күрдем. Зөләйхадай мин сиңа гашыйк. Кич утырып хат яздым. Мә!» диде Айсөлек. Сөем тутай елмайды. Караңгылыкны капшап хатны тотты. Айсөлек ике куллап Сөем тутайның беләгенә ябышты. Би кызының кап-кайнар бите Сөем тутайның ушына ятты. Җегет кешегә бу кылмыш рәхәт булыр иде. Яшь кызның бу хәрәкәте Сөем тутайда тартыну хисе уятты. Ул имәнеп кулын тартып алды да әйтте. «Хуш, иртәгә яктыргач укырмын»,
диде. Яна Айсөлекнең кайнар пышылдавы ишетелде. Син мине үзең белән алып кит, Ак Мирза. Миңа үләнсәң, атам сине хур итмәс. Үләнмәсәң дә, мин сиңа ябышып китәм. Син орышта үлсәң, мин зәһәр эчәм. Безнең хакта дастан әйтерләр. Ак Мирза белән Айсөлек җырын тыңлап, бөтен халык җырлар. Сөем тутай Айсөлекнең хыялларын үзеп әйтте. Хуш, яктыргач сөйләшербез, диде. Кемдер ябынча астында сак кына көлеп куйды. Ишекче Сөмбелтай Таһир булды ахырсы. Хуҗа кызы кыргый мәшедәй ишек ягына сикерде. Ялгыш кемнеңдер аягынамы, кулынамы басты. «Ой, кем ул?» дигән тавыш ишетелде. Тирмә киезе ачылып, ябылды. Айсөлек юк булды. Сөмбелтай ябынчасын ачып, «Ай, үләм!» дип кычкырып көлеп җибәрде. Башкалар да аңа кушылып көлә башлады. Сөем тутай тиз аякланды. «Җәһәт булыгыз!» диде ул. Аның тавышында тамчы да көлү әсәре юк иде. Хәзер бөтен адәм безне тамаша кылырга җыелачак. Ихтимал, Ташбәргән би Исмәгыйль Мирзага хәбәр дә салгандыр. Йөзгә хәтле санаганчы җен җегетләре иярдә иде. Сагалап торган диярсең, Ташбәргән би таш йортыннан атылып чыкты да ай-вайлый башлады. «Йортым хуш булмадымы? Ашым шифа булмадымы?» дип сөйләнә уфтана ул Сөем тутай тизгенен тотып, икенче кулы белән үзәңгесен учлап, кунак алырга, кунак булырга кыстады. «Бәйрәм дастарханы әзерлим, табын ташлап мине рәнҗетмә. Кунышыңа, сыйыңа рәхмәт», диде Ак Мирза, һәм син күрдә мин күр. Алар артыннан тузан болыты гына күтәрелеп калды. Ташбәргән бинең кызы Айсөлек таш йорт булдырына басып, җен җегетләрен кул изәп озатып калды. Җан фәрманга ыргып чапканнан соң, җен җегетләре из югалтыр өчен кирегә борылып, килгән издән кунышка таба йөгерделәр. Аннан яна борылып, иске изгә төшмичә, ян якка шүлгә керделәр. Байтак баргач, атларын салмак адымга куеп, бераз хәл алдылар. Кызлар Ак Мирза белән Айсөлекнең мәхәббәтен искә төшереп, иярдән тәгәрәп төшәрдәй булып көлешеп алдылар. Сөем тутай гына моңсу иде. Дала тоткыны булып туган бу бишара кызның чиста хыялларыннан нигә көләргә? Җен җегетләренә кызыктыр, әмма Айсөлеккә атасы Ташбәргән бинең таш йортында үзенең мәхәббәтен көтеп ятуы бер дә рәхәт түгелдер. Ул Таһирын, Юсуфын көтә. Һич югында аның сөйгәне җенле җегетләр падишасы Ак Мирза булырга тиеш. Сөемнең моңлануына икенче олы сәбәп тә бар. Бадамгөл тутайның һәлак булуын кичерә алмый ул. Әрәм булды гүзәл кыз. Тугры ахирәте. Сабыйлык белән уйнап башланган яугирлек һөнәренең уен түгел, кан үлем белән бәйле икәнен ул Бадамгөл мәйтенә карап бузлаганда аңлады. Димәк, аларны һәр адымда үлем сагалый. Баксаң, рәхәт көлүче бу ахирәтләр үзләре дә нәкъ Айсөлек хәлендә бит. Аларның эчендә дә Айсөлек утыра лабаса. Утыра, ләкин сиздермиләр генә. Тагын бер мәхәббәт маҗарасы Сөем тутайның уй-хыялларын тәмам үзгәртеп җибәрде. Шулай бер сәфәрдән кайтып килгәндә, хәл җыяр өчен алар бер би курасына тукталдылар. Хуҗа би аларны каршы алырга үзе чыкты. Каршысында затлы сөяк мирзалар ат бийтеп торганын күрүгә, Кынар би дастархан тәярлатты. Абруйлы дус мирзаларын чакыртты. Яшь мирзалар белән күңел ачып, кымыз буза ачып утырдылар. Шулай төн ката күңел ачканда, Ак Мирза Сөем тутайның күңеле борчыла башлады. Нидер аңа комачаулык кыла. Нәрсәдер аны бимазалы иде. Хөрмәт йөзеннән хуҗа би аны абруй күпчелегенә утырткан иде. Шул мендәрме аның урынын җайсызлый? Юк, җайсызламый. Күпчектә утыру бик тә рәхәт. Әллә бер аш ярамадымы? Юк.
Хуҗаның кымызы яхшы, ризыгы татлы. Һәм ниһаять ул төшенде. Аңа кемдер озаклап, төбәп карап тора кебек тоелды. Шул билгесез караш аны борчый иде. Табындашларына сиздермичә генә ул әтрафка күз ташлаштыргалады. Дәстархан өендә аңа төбәп караучы кеше күренмәде. Сөем тутайга каршы диварга келәм эленгән иде. Ул фарсы осталарының кулы белән эшләнгән бик гүзәл келәм иде. Келәмнең уртасындагы зәңгәр җирлеккә кызгылт шәшәк сурәте төшерелгән. Әлеге шәшәк аңа карый иде. Димәк ки, шәшәк уртасында тишек бар. Шул тишектән кемдер аңа баядан бирле текәлеп карап тора булыр. Кем ул? Әгәр Исмәгыйль мирза шымчысы булса, мәҗлес тарала башлап, күрше мирзалар хуҗага, кунакларга рәхмәтләр укып дуга кылгач, йоклар алдыннан ат шаптырып, корсак шиндереп кайту сылтавы белән Ак мирза Таһир белән шикле караш турында киңәшмәкче булды. Кынар би бу йөреп керешкә үзе катнашмады. Иптәш Сакка ул 4 нөкәрен күндерде. Бу тарланга атланган Сөем тутай Сөмбелтай белән тигезләшкәч, келәмдәге тишек шәшәк хакында сөйләп бирде. Сөмбелтай бер дә исе китмәгәндәй генә булай диде. Кем булсын анда, тагын бер яшь кыз, яки майына канына шыдаша алмыйча мажара көтеп, ут йотучы берәр бикәштер. Сөмбелтай атының тизгенен бушата төште. 2 нөкәр белән Таһир Сөмбелтай алга китте. Җен җегетләре белән калган 2 нөкәр арттарак бара иде. Кечерәк бер урманга кереп бераз баргач, кемдер бу тарланны башыннан тотты. Кара ябынча бөркәнгән әлеге зат атны җитәкләп урман эченә алып керде. Анда кечкенә юл чатыр корылган иде. Арттагы нөкәрләр дә, ахирәтләр дә буларны күрмичә шаптырып узып китте. Сөем тутай кылычының сабына ябышып, алга таба ни мажара булыр икән дип көтә башлады. Бөркәнгән кеше әйтте: "Зинһар, Тәңре хакы өчен җәяүлән. Сине менә бу чатырда көтәләр." Сөем тутай җиргә сикереп төште. Бер кәүешле әдәм бу тарланны тотып калды. Ул чатырга керде. Кирүгә үк аны кемдер кочаклап алды да, шупы-шупы үбә дә башлады. Үбешең арасында кайнар сулыш белән ул: "Кичерең мине, мин сүәмен сәне, җен җегетләре патшасы, Ак мирзаны җаным тәнем белән сүәмен." Менә кем карап торган икән келәм тишегеннән. Нәрсә булды тутайга? Нинди куәт аны чыгырыннан чыгарды? Айсөлек мажарасындагы кебек шаярырга кирәк иде дә, ләкин ул 2 кулында кинәт тартып, "Мин хатын кызла!" дип әйткәнен сизми дә калды. Аның зиһенендә Юсуф гүзәлнең шабуын учлап тоткан әдәпсез йөгәнсез теләкле Зөлайха чагылып куйды. "Мин ир түгел!" Сер сандыгындагы сандугач очты чыкты. Хәзер аны тотып булмаячак иде. "Әстәгъфирулла", диде хатын. Ул ирексездән Сөемнең күкрәгенә кагылды. Куллары тыгыз йомшаклыкка тигәч, илереп: "Җумаби!" дип кычкырып җибәрде. Җумаби белән бәрелшә язып, Сөем чатырдан атылып чыкты да, зөңгегә басмыйча гына ияргә сикерде. Бу тарлан куакларны йырып юлга төште. Еракта быргы кычкырттылар. Бу Сөмбелтай быргысы шулай уйный иде. Сөем дә шул ук көйне быргысына өрде. Югалган Ак мирзаны эзләүчеләр дә, бикәшнең кара бөркәнгән сакчылары да караңгыда буталып бетте. Әлеге серле хатын гына алар арасында күренмәде. Кынар би йортына кайтканда, бүтән өй эше аяк өстендә иде. Хуҗа аптырашта, яшь бикәсе шәш баш туздырып җылый. "Кемдер бикә янына керергә маташкан, сакчылар аны тота язган", дип өй эше ду килә иде. Бикәш Ак мирзаны танып калган имеш. Мондагы канун буенча кеше хатынына кул салган мордар шундук үтерелергә тиеш. Хуҗабай бүтенесен куып таратты да, Ак мирза белән икәүдән икәү генә калгач әйтте: "Син, Ак мирза, шынында ир булып өлгермәгән. Бузыклыкка хәттин ашкансың. Ихтимал, көндезен бикәш үзе сиңа күз кыскандыр.
Аның шулай шаярта торган гадәте бар. Күпләр шуңа алдана. Бәс, кит син яхшылыкта. Бәләдән баш аяк. Олыс халкы уянганчы кит, тиз кит. Сөем тутай бер кәлимә сүз әйтмәенчә ахирәтләре янына чыкты. Унга санаганчы алар ат өстендә иде. Кайсы якка китәсен дә белмичә, алар бу шымлы ылыстан җен кугандай томырылып шаптылар. Таң атаратмаста алар күрде. Барасы юл өстендә кара ябынча бөркәнгән бер җайдак тора. Җайдакка җитәр җитмәс, ахирәтләр туктады. Кара җайдак каплавышын салды. Ат өстендә гаҗәп шибәр бер яшь хатын утыра иде. Мин Кынар бинең яшь хатыны, диде Бикәш. Җен җегетләрен әйләнеп узар өчен, җенлеләрдән дә җенле айгырда җен җайдак булырга кирәк, дип уйлады Сөем тутай. Бикәш җәт кенә җәяүләнде. Сөем тутайның аягына йөзен орып, Бүстарланның тизгенен тотып әйтте ки: Ярлыка мине. Кем дип әйтәем, тилергән мин. Тилермеш хатын. Уртак тәңремез хакына ялварамын. Төнен булган мажараңны кабергә күм. Көлке итеп сөйләп йөрмә. Вәгъдәм, диде Сөем тутай. Сирең миндә үләр. Минем белән бергә күмелер. Бөек дугаларым сиңа, диде Бикәш. Инде белим хөкемдарым, кем син? Сөем бикә булачагым, диде тутай. Йосыф кызы. Сөем бикә? Дип авызын ачты Бикәш. Әстәгъфирулла. Нугайның улы мирзасы, Йосыф кызы Сөем тутай, син буласыңмы? Хәзер безгә юл сап, диде Сөем. Хатын тизгенне ышкындырды, читкәрәк китеп аты янына күчте. Ахирәтләр тупырда бузып китте. Нигә соң ул серне ачып ташлады? Ялгышмы, әллә юрамалыймы? Бу турыда берәү дә сорашмады. Сөмбел тай да дәшмәде. Әмма Сөем тутай үзеннән үзе сорады. Ни өчен? Беренчедән, урмандагы шатырда кыз зат икәнеңне әйтмәү мөмкин эш түгел иде. Җен җегетләре сурәтендә 30 кыз юлбасарлык кыла икән, димәк, хәбәрләр күптән йөри. Икенчедән, йөгәнсез бу хатынга сабак булсын дип әйтте бугай ул үз исемен. Җитте, диде ул алгы тукталуда. Аблак баба янына кайтып, хәл алыйк. Шүл алашыгында җен җегетләрен Аблак баба зарыгып көтеп алды. Бабаның хәлләре һәйбәт иде. Ярты малы кайткан, яна үрчем арта башлады. Ул инде кышка әзерлек башлаган. Дала тикле далага барып кизәк җыеп куйган, шүл тикле шүлгә кереп, саксавыл коры сарылар алып кайткан. Аблак баба, кышлауга күч, кеше арасы булыр, дип карады ахирәтләр. Юк, диде баба. Каберем шушы алашык булсын. Бераз тын торгач, өстәп куйды. Сез дә күп шаптыгыз. Хәл җыегыз, диде. Хәл җыярга кайтмады тутай. Уйларын җайларга кайтты. Сөем тутай тирмәсеннән чыкмыйча 3 көн, 3 төн йоклады. Хәер, йокламады ул. Кайта-кайта бер уй уйлады. Шаярып уйнап кына җегет булып йөрү тора бара аны тупаслатты бугай. Ул хәтта орышлар вакытында шын яугирләрчә сүгенә башлады. Җитмәсә, хатын-кыз җәмәгате ир җегеткә санап, гыйшык хатлары юллый башлады. Ул бармакларына бакты. Кызлар кулы да димәссең. Каткан кайыш шишә торган куллар бу. Бер туктамый, күнүзен кылыч, сөңге ора торган куллар бу. Авызлыгын тешләгән азау айгырның башын кайра торган куллар бу. Кирге җәягә сәрпи ук куеп, 500 адымнан әдәмгә тигезә торган куллар бу. Дула быргып хәтәр шапкан айгыр үлем җәрәхәте алып сөрлеккәч,
От башыннан ышып төшкән шакларда исән-имин аяк үрә бастырган куллар бу. Авырту тыймас биртәйгән ике ушына ул янып торган йөзен салды. Аның уянганын көтеп, Аблак баба арыды ахрысы. Тутай тирмәсе яныннан алай үткәндә дә, булай сүткәндә дә бабаның тамак кыргалап куйганын ул ишетеп ятты. Тирмәләрдән ерак түгел атлар пышкыра, дөяләр шинаша. Алар да сөйем Тутайны сагынып юксынып уятырга тырыша бугай. Әмма хәзер аның башында яу кайгысы түгел иде. Исмәгыйль Мирзадан үч алуда аңа сөенеш китермәде. Нәрсә җитми соң аның күңеленә? Үч кайтару, мажара эзләүләр белән мавыгып, ул хыялый бакча, Ирәмбагны оныта язган икән бит. Шул борчы икән аның сизгер күңелен. Исмәгыйль бәдбәхеттән үч алу кебек вак, дәрәҗәсез теләге Ирәмбагтан өстенрәк чыктымыни? Җенле җегетләр падишасы Ак Мирза кыяфәтендә йөреп, ул яңа бер сөаль алдында җавапсыз калды. Йосыф вә Зөләйха кыйссасын ул күңелдән белә. Күңелдән белсә дә, ахирәтләреннән кат-кат сөйләтә һәм шуннан шиксез ләззәт ала торган иде. Әмма соңгы утырышларында ахирәтләреннән берәрсе Йосыф Зөләйханы башласа, кырыс тавыш белән туктата. «Җитте, куй бу көеңне!» ди иде. Андый чакта Сөмбелтай да аптырашта кала иде. Ләкин Тутай бу үзгәрештең сәбәбен аңлатмак өчен авыз ачмады. Ташбәргән би кызы бишара Айселектән соңмы, бәлки урмандагы чатыр эчендә бикәч белән булган мажара сәбәпчедер. Соңра сөем Тутай Йосыф Зөләйха кыйссасыннан тәмам bizде. Алтын ахак тәхеттә утыручы Зөләйханың хәләл ире Кыйтфир өстеннән кылы Йосыфны күкрәктәш итәргә теләүенә ачуы килә иде аның. Йосыф гаять шибәр булган бит, диярләр кемнәрдер. Әмма шибәрләр аздырмы бу дөньяда? Шул чак Йосыфтан да шибәррәк ир заты табылса? Зөләйха Йосыф өстеннән ул ир белән дә йөреп, гайбәтчеләрне кунакка чакырып, тагын әфлисун вә пычак тоттырырмы? Ул үзе ике тапкыр Йосыф сәүче хәлендә калды. Бикәшнең аны кысрыклавы бер яктан көлке булса, икенчеләй бик имәнгеч бер күренеш иде. Нинди гыйшыктыр ул? Нинди мәхәббәт соң ул? Юктыр мәхәббәт түгелдер ул, гыйшыклык түгелдер ул. Гап-гади йөгәнсезлек, җинси комсызлык бу. Хыянәтне, бузык истәкне гүзәллеккә сылтап, аклап була икән, ул чакта ни нәрсә соң ул мәхәббәт дигәнең? Бу мажаралар сөем Тутай алдында шундый сөаль куйды. Ир җегет кыяфәтендә йөрү ир затын түгел, хатын затын аңларга ярдәм итте шикелле. Бәс аның җен җегетләре уенын башлавы мәгънәсез булмаган. Шулай дәвам итәргәме, юкмы? Аблак баба инде нишәнче мәртәбә тамак кырды, биясенә кычкырды, янәсе тегесе саудырмый. «Ни гызырың бар, Аблак баба?» дип кычкырды сөем Тутай яткан җиреннән. «Яңа кымыз эчәсеңме?» диде баба. «Кирт», диде ул, һәм тиз генә торып, ишек катындагы җизләгәндә битен кулын сөннәтләп, авызын чайкап, җиңел ябынчасына уранды. Тулык ике кәсә тотып, Аблак баба керде. Бисмилла иткәнче үк Тутай бер кәсә кымыз эчеп куйды. Алдады Аблак баба дип уйлады ул. Кымыз бүгенге түгел, кичәге дә түгел. Бу куәтләндерелгән кымыз, базда тотылган дәртле кымыз иде. Ул бу турыда Аблак бабага әйтмәде. Бер артлы тагын ике савытны каплап куйды. Димәк, Аблак бабаның бик тәҗил әйтәсе сүзе бар. Шуңа күрә тел ашкышының ашысын күтәргән. Сүз башта кымыз хакында, үләннәр турында булды. Тагын бер-ике кәсәдән соң сөем Тутайның күңеле көрәйде. Ул Аблак бабаның сүз башлавын көтә иде. Әмма Аблак баба юри көттерә. Үзенең күзе кәсәдәге кымызда. «Кызым!» диде баба. Сөем Тутай дертләп куйды. «Кызым!» дип бастырып кабатлады хуҗа. «Бабаңны тыңлап баксаңчы!»
Сөйем тутай нидер әйтергә кымырҗып утырганны күреп, баба яна әйтте. Аптырама, кызым Сөйем тутай. Софияме әйтте, татлы бикме тфу, бик булатмы, кайсысы? Хафаланмаң, уттай кызган тимер кыскычта алардан сер тартып ала алмас. Карт үз алдына күлемсерәп куйды. Я, шуны да сизенмәгәч, мин нинди остаз булам инде. Сөйем тутайда елмайды. Үзләренең бер катлы булуларына, саксызлыкларына уялып елмайды бугай. Син нигә баштук дәшмәдең соң, баба? Йөрсеннәр дидем. Яр чагында шабып калсыннар. Картайгач оныкларына сөйләр мажаралары булыр дидем. Рәхмәт, баба, диде Сөйем тутай. Әмма бу халәттә артыгын йөрү гайре табигый нәрсәләргә китерер. Сөйем тутай бу сөйләшүләрдән соң әкренләп үзгәрә башлады. Ул тулымнарын юып киптерде, тарап, кыска чәченә катыштырып үрде. Әллә каян капшык төбеннән табып алып алкаларын такты, шигә чәченә айлар бәйләде. Ахирәтләре дә кыз сүрәтенә керә барды. Баксаң, алар да яшереп кенә йөзек алкаларын, чәч бауларын саклаган булганнар икән. Хо! Диде Аблак баба. Менә бит, табигать үзе биргән гүзәллекне кая яшереп асрагансыз. Көннәрдән бер көнне Аблак баба әйтте. Кызым Сөйем тутай, синең барыр юлың озын, катлаулы. Күзең синең сөрмәле, рухлы. Кирәк булыр, өйрән, диде. Шул көннән соң Аблак баба Сөйем тутайны далага алып чыга торган булып китте. Аблак баба аңа шифалы үлән тамырларын, гөл чәчәкләрне танырга, ничек итеп ат тире белән үлән катыштырып, кеше үтерә торган агу ясарга, ни рәвешле агулы ук җәрәхәтен төзәтә торган агу кайтаргыч нышгыя әзерләргә барын өйрәтте. Ни гаҗәп, 30 кызның Софиядән башкасы ник берсе гөл өссен, ник берсе кызыксынып Аблак баба әйткәннәрне тыңлап карасын. Аларның бар белгәне уен, бизәнү булды. Аларның туйга әзерләнгәндәй кыланышына карап, Сөйем тутай әйтте. Ант эчкәннәр, диде. Шартыбыз куәтендә кала. Хушлашу вакыты җитте. Тагын кыстап карасалар да, Аблак баба кышлауга күчәргә теләмәде. Үз көнемне үзем күрерлек малымны кайтардыгыз, шөкер, диде карт. Минем гомергә булар җитәр, иншалла. Шулай диде дә баба бүз тарланның тизгенен Сөйем тутайга тоттырды. Мин аны сиңа бөтенләйгә багышлаган идем. Калдырма. Ал, диде. Идегәй бабаңның бүз тарланыда итеп ал. Ихлас биргән мал бурыч түгел. Сөйем тутай Аблак бабаны иңнәреннән кышып алды. Иреннәрен картның маңгаена тигезде. Аннары бабаның уң кулын үбеп, кул сыртын үз маңгаена куеп торды да ахырдан. Күрешергә язсын, Габделкаюм баба, диде. Моннан күп көннәр элек җәрәхәтле ярым үлек бабаны тапкан сак-савыл куагына җиткәч, Сөйем тутай кайырлып артка карады. Офыкта, шүл эчендә кара кушкыл вахагына чалына. Аблак баба да, дөяләр дә, алачык та күренми инде. Әмма Сөйем тутайның күңеле сизә. Карт әле һаман кирип китмәгәндер. Сыңар күзе белән кызлар киткән якка карап торадыр. Һәм мөгаен яше кипкән сыңар күздән булса да, ике бөртек тамчы алар киткән изгә тамып төшкәндер. Сарай уланнары, сабый мирзалар сәфәрдән кайтып килүче ахирәтләрне әллә каян күрделәр. Кайсы сөенче алырга сарайга йөгерде, кайсылары каршы килеп, һәр атның тизгенен алып, капкага хәтле яннан атлап кайтты.
Сөйем тутай ана башка ата бер энесен Әкрәм Галине алдына утыртты. Тутай җәяүләнгәч, Әкрәм Гали атны сулыш алдырырга йөртеп китте. Башка уланнарда ахирәтләрнең атларын салмагадым белән йөртәләр иде. Ул көнне бөтен калада бәйрәм булды. Йосыф Мирза тыңлаусыз кызын әрләргә дә, сөяргә дә белмәде. Сөяр идең алдында җиткән кыз, төяр идең кул күтәрелми. Шулай да Мирза сүзне кырысрак башларга булган иде. Әкрәм Гали йөртә торган айгырны тәрәзә аша күргәч, әзерләнгән сүзен онытты. Бер кызы Сөйем тутайга, бер ишек алдындагы сөлектәй айгырга карап әйтә куйды. Әстәгъфирулла, диде. Бу бит Исмәгыйльнең шуйыр ташы. Сөйем тутай сабыр гына җавап бирде. Атакаем, диде. Шуйыр таш түгел аның исеме. Бустарлан. Исмәгыйль Мирзаныкы да түгел ул. Габдел Каюмныкы, ягъни Шүл бабасы Абылак картныкы. Багып торасың, атакаем. Хәзер Бустарлан минеке? Димәк, халык дөрес әйтә, диде Мирза. Дөрес, диде кыз. Исмәгыйль Мирзадан барымта кайтарып, мин аны хуҗасына дүндердем. Үлем якасыннан йылып алганыма күрә, хуҗасы бу малны һәдия сыйфатында миңа багышлады. Йосыф Мирза кинәт көлә башлады. Була-була рәхәтләнеп көлде ата кеше. Сөйем тутай да сүзенең икенчегә борылуына куанып, атасына наз илә бакты. Ул югында Йосыф Мирза шактый бирешкән иде. Шәчләре агара төшкән, сакалында да 2 бармак киңлегендә бүз тасма пәйда булган. Ни сәбәпле йончыган ул? Сөйем кызы хәсрәтеннәнме? Әллә ил эчендәге низахлар аны шулай изгәнме? Валлаһи, күптән инде эшем катканчы көлгәнем юк иде. Исмәгыйль энекәшнең 2 бот арасыннан хәтәр айгыры шуйыр ташны кызлар куып алып киткән дип сөйләгәч, ышанмаган идем. Сиңа җегет булып туасы калган, кызым. Атакаем, диде Сөйем тутай. Мин кыз булып туганмын. Әмма кара тәкъдир каргаган кардәшем Сөенбәк тарафыннан майтарылырга тиешле эшләрне башкарам. Ата кеше көлү бизгәгеннән тиз арынды. Күзенә килгән көлке яшьләрен кесә яулыгы белән сөрткәләп, бераз тын утырды, соңра әйтеп куйды. Исмәгыйль агаң моны булай гына калдырмас. Ул сине күптәннән аулый инде. Сөйем тутай дәшмәде. Йосыф Мирза көрсенү аша яна әйтте. Исмәгыйль агаң, диде, урыс белән әшнәләшеп, нәселне корытмакчы. Бөтен Нугай йортына баш булмакчы. Ул инде азау ярган бүре. Хатын кыздан шундый мәсхәрә күргәч, 10 санлы ил алдында рисвай калгач, элек тә җенле агаңның җене унлата чыгачак. Ул сиңа да, миңа да пычакны кайрап куйган инде. Сөйем тутай дәшмәде. Сөйем тутай озак сәфәреннән бөтенләй үзгәреп, тулып, пешеп кайтты. 14тән узган кыз инде сазаганнар рәтенә керә. Сөйем тутай шушы олы гәрлектән дә курыкмый иде шикелле. Яучылар килә торды, тутай аларны кире бора торды. Атакаем, диде ул, берничә яучыны буш кул белән кайтарып җибәргәч. Күзеңә багып әйтәмен ки, тагын бер җәй, бер генә кыш иәремнән, даламнан айырма, зинһар. Аннан соң мин синең ихтыярыңда булырмын. Ата кеше бу кичектерүләрнең сәбәбен сораса да, төгәл җавап ала алмады. Әгәр дә Сөйем тутай, мин төшемдә күргән Шәддад падишаһка гашыйкмын, шуны эзли чыгам дисә, һич шик юк. Ул тузакка эләгәчәк. Кызны бәйләп узатачаклар. Тутайның кияүгә озатылмаганына бөтен сарай бикәчләренең эше пыша иде. Көн тууга алар Йосыф Мирзаны сагалыйлар, кытырталар, димлиләр. Кияүгә чыкмаса, алар өчен, ил өчен Сөйем тутай бик зур йөк булачак микән ни соң? Анакаем мәрхүмәнең изге рухына, диде Сөйем тутай.
Сөйекле хатының сайгылы бикә хакына кызың Сөйем тутайны ирексезләмә, атакаем. Сөйләшенгән вакыт үткәч, мин синең кулың булырмын. Тел белән әйткән сүз үтмәгәнгә, атакаем, таяк та үтмәс. Бары гомер генә заяга үтәр. Юк шул, Сөйем тутайның беләге иргә мендәр, түше түшәк булыр өчен генә яратылмаган. Ихтимал, Сөйем тутай күндәм, яхшы бикә дә була алмас. Әмма Шәддәт падишаһ илә Ирембахны тапмаса, ул икенең берсен сайлаячак. Я атасы тапкан Мирзага кияүгә чыгачак, яки гомере буе дуадак ана каз булып калачак. Яшәешең сөю-сөйлүең тарихларга кирип калырлык булмагач, мәхәббәт буламыни ул? Улуг гыйшкың ил теленнән төшмәслек булса гына сөяргә кирәк лабаса. Сине сөйсәләр дә сөй, сине сөймәсәләр дә сөй. Атасына ныклап каршы торуы да, шушлай уйлавы да гаҗәп бер төш күргәннән соң булды. Ул имештер янә Ирембахта истирахат кылды. Алтын көмеш көпшәләрдән Кәүсәр чишмәседәй тәмле су агып тора. Бакча түрендәге ханәкәдә кемдер шаңкубыз шиертә. Һәр сукмак шатындагы баганага Шамаилдәй гүзәл язу үлгәннәр. Иделдә сирин латиф вә хуш быстан, кайсының эче тулы гөл вә рәйхан, төрле моңлы мәкам илә сайрыйдыр былбыллар, даим анда гыл-гыл итә тавислар. Ул ярсып алгысып уянды. Ярсуы шуннан иде. Төшендә ул Ирембахта Шәддәт падишаһны күрмәде. Бу ни гамәлдер ки, кыйсмәтнең алдан хәбәр бирүеме бу? Син табарсың Ирембахны, фани җәннәтне, әмма бакчачысын таба алмассың диме кыйсмәт? Алгысуы тагын шуннан иде ки, бар ул җәннәт иле Ирембах, бар. Әмма аны эзләп табарга гына кирәк. Ханәкәдә мамык юрган астында ятканда кем дә төпсәгә салып сиңа Ирембахны китереп бирмәс. Ул кисәк кенә торып утырды. Ни гаҗәп, ялгыз башы ятуына да карамастан, ике мендәрдә дә баш изе бар иде. Бер мендәр батыбрак кергән, икенчесе, ул әле яңа гына башын алганы, сай чокырлы иде. Әйтерсеңлә бу ятакта икәү йоклаган. Әстәгъфирулла. Йоклаганда күчкәнмендер ахры. Дип, Сөйем тутай тирәнрәк чокырлы мендәрне кабартып кую теләге белән кулын сузган иде. Мендәр сүрүендә Шәддәт дигән язуны күреп, тораташ калды. Җен эшеме бу? Әллә Сөмбелтай белән Ализәкме шулай шаяра? Булмас. Җиннең дә Сөмбелтайның да Ализәкнең дә башы ике түгел. Мендәрдәге бу сихри язуны аның үз шәше, башыннан айырылган үз шәше ясаган. Боргаланган, сыргаланган да Шәддәт сүзенә охшаш сүрәт заһир булган. Бары шул гына, дип тутай үзен сабырлатты. Җен эше дә булмаса, ахирәтләренең кулы уйнамаса да, Сөйем тутай бу гамәлнең тәкъдир уены икәнлегенә инанды. Әйе, төшкән шәшләре очраклы рәвештә генә тынычсыз йоклаганда башы боргаланып, ялгыш кына Шәддәт исеменә охшаган сүрәт хасил итсен дә, әмма бу барыбер хәбәрдер. Сөйем тутайның язмышына ишарәдер. Фасыл артыннан фасыл узып, көз керүгә, җәйләүләрдән, далалардан кышлауга кайткан малчылар туйга, бәйгегә, кодалаш яучылашка әзерләнә башлады. Бәйрәмнәр күп булачак бу ел, Аллаһ буйырса. Жылкы мул үршиде, симерде, дөяләр мантыды, өреп кабарткандай тыгыз шома йонлы куйлар да, шөкер, аякларында көчкә басып торалар. Койрыкларында бер түтәрәм май булыр. Кызлар да өлгерде, җегетләрнең дә каны уйный, бәйге көткән атларның тояклары ут яна. Кымыз бузага да гайрәт кергән. Шулай кайнашканда Йосыф Мирза сарайына хат килеп төште. Хат түгел иде. Ярлык шәкелендә язылган, күн йомарлыкка төрелгән, мөһер сугылган,
ул гына да аз тыйылган күрәсең, тамгалы балдак мөһердә басылган ярлык иде бу. Ул Исмәгыйль мирзадан иде. Ярлыкны мирзаның иң ышанычлы бакчысы Түкәй белән аның жан сакчысы Алтай батыр китерә килгәннәр иде. Алар бүген үк, хәзер үк җавап алып, кире борылырга тиешлекләрен белдерделәр. Шулай кирәк икән, шулай булыр. Шапкын бакчылар кымыз ичеп алгалаганчы, Юсуф мирза хат хәбәрне укып чыкты. Аннары җәһәт кенә Сөем тутайны чакыртып алды. Сөем тутай тәхетханәгә ингәч, атасына тез йөгенеп, иелеп тәгъзим кылды. Юсуф мирза кызына әлеге мәктүбне сузды. Бу хәбәр миңа аталган булса да, җавапны син үз кулың илә язарга тиеш, кызым, диде. Исмәгыйль мирза Шуерташ чабышкысын кайтарырга боера. Ярлыкны алган көнне үк, ягъни бүген үк, хәзер үк Алтай батыр белән Түкәй бакчыга биреп җибәрергә куша. Һич тә җай булмаса, бәйгегә 10 көн кала, Шуерташны аранга китереп бәйләргә лазым ди. Шулай булмаганда ул мине, Юсуф абзасында, сине, Сөем сеңлесендә рисвай кылырга вәгъдә итә. Биреп җибәр, кызым, диде ата. Шуп белән шуп булма. Я, сиңа аннан башка җылкы беткәнме? Мин сиңа үземнең иң яхшы узыш кыйымны бирермен. Атакаем, диде Сөем тутай, хатны 2 кат укып чыккач. Шейх Мамай агам белән син узындырдың шул фетнәне. Юл куя килдегез, күз йома яшәдегез. Әнә хәзер сезгә олы абзаларына яный. Үз кан кардәшенә, бер туганына яу шабу белән яскана. Илгә афәт ташый. Сез 9 әмир, 9 мирза, бер Исмәгыйль энегезне тыя алмыйсыз. Сизмисеңме, атакай? Күрмисеңме, атакай? Ул сарайшык тәхетенә үрелә. Бустарлан ул сылтау гына, сәбәбе тәхет. Бустарлан булмаса да ул яу шабу өчен, дау куптару өчен сылтау табачак иде. Тапкан инде ул андый сылтауны. 15 ел элек күзгә күз орышта, Карымта бәйгесендә үтерелгән Дилазар мирза өчен үч кайтармакчыдыр, күрәсең. Ә үзе Дилазар мәрхүмнең малын гына түгел, хатыннары белән балаларын да барымтага куды. Юк, диде Сөем тутай, катгый итеп. Бустарлан Исмәгыйль мирза малы булмас. Гадәттән, шәригатьтән оялмаса, хет Сәйид бабадан оялырга иде аңар. Бөтен ил белә. Бустарлан Габдел Каюм бабаныкы. Каюм баба үз бармагы басылган шарт ярлыгы белән 30 ахирәтем шаһидлыгында аны миңа милек сыйфатында күндерде. Бәс, мөлкәтемне мин Жанбаз Исмәгыйль мирзага үз ихтиярым илә һич кайчан бирмәсмен, атам. Җавапны Сөем тутай үз кулы белән язды. 4 юлга сыйган мәктүптә мондый сүзләр бар иде. Куян тоталмас, торнага җилкенер, торна тоталмас, айга сикерер. Айга җиткәч, тайга ымтыныр. Тайны тотканчы, гомер узылыр. Илчеләр шул хатны алып, хуҗалары Исмәгыйль бәй янына кайтып киттеләр. Юсуф мирза кызының бу кыланышына куанмады. Сүзсез генә орды да, илчеләрне озату белән Аллаһы хәерле кылсын дип намазлыкка менеп басты. Бәйгеләр кайнар булырга охшап тора. Кышлау уеннарына бөтен Нугай иленнән халык җыелган иде. Сөем тутай белән ахирәтләрдә уеннарга бик нык әзерләнделәр. Туй мәҗлесләреннән, көрәш уеннарыннан сүз әйтешү, саз уйнау, кылкубыз чиртү, җырлар җырлаулардан соң ат бәйгеләре башланды. Кыз кушта да, шауган туплы уйнаганда да, Сөем тутай белән ахирәтләре җигет җиләнгә баш бирмәделәр. Ат өстендә җигетлек күрсәтүдә дә кызларга олы бүләкләр тиде. Исмәгыйль мирза да нөкәр әтраманнары белән бәйгегә килгән иде. Бәйрәм уртасындамы, азактаракмы, барыбер
гауга чыгармый калмас дип уйлаган иде Сөем тутай. Ходаның рәхмәте Исмәгыйль мирза тын гына күзәтеп торудан башканы белмәде. Әйтеп сөйләп торасы юк. Олы бәйгедә соңгы чабышта Бустарлан алда килде. Сөем тутайга иң зур бүләк 8 аргамак белән бер дөя бирделәр. Жылкылар белән дөяне мәйдан әйләнәсендә йөртеп, 10 адым сайын «Ризамы аксакаллар?» дип сорап чыкканнан соң гына Сөем тутайга 9 тезген тоттырдылар. Кышлауда уза торган бәйрәмнең эссесе шул соңгы бәйгедән соң сүрелә башлады. Кунаклар берән-сәрән тарала, мәйданнар бушап кала. Сөем тутай бәйге бүләкләрен алгач та ахирәтләрен ияртеп юкка чыкты. Алар далага, даладан шүлгә кереп, бичара Аблак бабага Бустарланы узып алган жылкылар белән дөяне тапшырырга ниятләгән иде. Бер тәүлек юл узгач, кышлау әллә кайда, еракта калгач, дала белән шүл кушылган җиргә җитеп килгәндә, аларның каршысына шырайлары кара чүпрәк белән каплаулы бик күп атлылар килеп чыкты. «Хәрәмиләр», диде Сөмбелтай. «Мал таларга чыкканнар. Артка борыл!» дип кычкырды Сөем тутай. Ахирәтләр уң тезгенне бер юлы кайырды. Әмма артта да нәкъ шундый ук кара ширу басып тора иде. 30 кызга 130 ир, диде Сөем тутай, каш астыннан гына хәрәмиләргә күз ташлап. Ахирәтләрем, күбегез миннән яшереп кенә ислемай сөртенә. Җегет көтә. Менә сезләргә форсат. Һәр кайсыгызга 4,5 ир тур килә. Сөем тутай гайры табигый тавыш белән көлеп куйды. 4 хатынлы ирләр бары мәгълүмдер, диде Сөмбелтай аңа каршы. Әмма ахирәтләр 4 ирле хатын очратканым булмады. Сөем тутай бу юлы ихластан көлде. Ахирәтләре дә көлгән булды, әмма чынында эшләр бик мөшкел иде. Билгесез яугирләрнең сүзсез тик торуы шомландыра иде аларны. Сора, кемнәр алар? Аларга ни кирәк? Диде Сөем тутай. Һәм шундук аның башына бер уй йөгерде. Булар мөгаен Исмәгыйль мирза баш кисәрләридер. Ни тели алар? Ниятләре мал талау, Бустарланны кайтарып алу гына булса, хуш, түзәргә булыр. Мәсхәрә юлында булса истәкләре. Ул арада Сөмбелтай белән Ализәк сәер яугирләргә якыная төшеп сорадылар. Кемнәр сез? Ни кирәк? Диделәр. Арадан берсе башлыклары булса кирәк. Жылкылардан төшегез, диде. Йөзекләрегезне, алка беләзек, шулпы шәшкап, хәнҗәр, кылыч, ук җәяләрегезне янчыкларга салып, атларыгызга бәйләп куйыгыз. Нинди дә булса бер фикергә килергә кирәк иде. Кышлаклардан 100 чакрым шүлдә 30 кыз җәяүгә калса, дип баш ватты Сөем тутай. Теге якка да, бу якка да сусыз, ризыксыз кайтып җитә алмаячаклар. Ул арада Сөмбелтай белән Ализәк киңәш сорап аның янына килде. Сөем тутай аларга гына ишетелерлек итеп әйтте. Ализәк, синекеләр илек ягына, без Сөмбелтай белән 2 арага рыгыйбыз. Багылмам, диде Сөмбел. Атлар хәл алмаган. Тегеләрнең атлары биеп тора. Дөрес, хәрәмиләр аларны бастырып җитәчәк. Сөем тутай ахырнаша уйлап та бетермәде, үзе дә сизмәстән, Әмир Муса угылы Юсуф мирзаның кызы Сөем тутай торырмын, дип кычкырып җибәрде. Хәрәмиләр башы әйтте. Безгә патша да бер, ханша да бер. Малыгызмы, җаныгызмы? Алайса, диде тутай. Минем уенчыларымның уенын, җыручыларымның җыруын тыңлап, рәкысчыларымның биюен багыңыз. Сөмбелтай эшнең кайтаба барганын аңлап алган иде инде. Ул урта бер җиргәрәк иң зур келәмне җәяргә кушты. Ул да булмады, Сөем тутай гырур гына атыннан сикереп төште дә келәм уртасына чыгып басты. Ул би-би җыр башлады.
Аннары бер нигәйсе китмәгәндәй, яулыгын күлмәген салып атты. Алка беләзекләрен ышкындырып, бер-бер артлы келәмгә ташлады. Кара яугирләр тагын ни булыр икән дип ахыры тамаша мәйданына якынрак йылыштылар. Сөем тутай артыннан кызлар да берәм-берәм уртага чыгып, бии-бии шишенергә керештеләр. Көйе матур, җыры матур, биюче кызлары, тал шыбыгы кебек сыгылмалы гәүдәләре аннан да матуррак иде. Мөгъҗиза иде бу. Гаҗәеп бер күренеш иде. Юл кисәрләр аптырап, сокланып, сихерләнеп күзәттеләр бу мөгъҗизаны. Шушы мәхшәр эчендә дөньяның асты өскә килде. Мал кайгысы онытылды, берәм-берәм битлекләр салынды, авызлар йырылды. Җәяүле яугирләр келәмне быжыра итеп урап алдылар. Быжыра кысылган сайын җыр дәртлерәк яңгырый, бию кайнарлана барды һәм шул чак кемдер җир ярылырдай итеп сырнай быргы кышкыртты. Кемдер гауга барабанына кага башлады. Китте буталыш, китте ыгызыгы, атлар кешни, ирләр сүгенә, кызлар чиный сызгыра. Быргы барабан тавышына кара яугирләрнең саксыз калган атлары өркеп далага таралды. Кайберләре атларга сикереп менгәннәрдә кыешканнар пычак белән киселгән булып чыкты. Ат ыргылганда ияр җайдагы nii белән артка тәгәрәп очты. Бу тамашаны ни эшләргә кирәклеген Сөем тутайның бер күз карашыннан ук аңлап ала торган Сөмбелтай оештырган иде. Ул тамашаның иң кызган җирендә 3 кызын ияртеп, тегеләрнең итәк астыннан гына шуып чыкты да, үзләренең менгә атларын бер урынга туплап, тизгеннәрен иярләргә бәйләп куярга кушты. Калганы мәгълүм инде. Сырнайның беренче авазлары ишетелүгә, яугирләр исләренә килеп өлгергәнче, кызлар иярдә утыралар иде. Яугирләр кылыч сабына тотынганнар иде дә, иярдәге ярым шәрәк кызларның төбәлгән уклары аларның кикриген тиз шиндерде. Берегез дә моннан исән ышкына алмас, диде Тутай. Һәр ук башагы ягырга манчылган. Бер тын белән без 5 ук атачакбыз. 150 агулы ук. Ә сез 130 гына. Яугирләр ыңгырашып куйды. Алар силкенә алмаслык хәтәр тузакта икәнлекләрен аңладылар булса кирәк. Суырылып чыга башлаган кылычлар янә кыннарга кереп шумды. Сөем тутай тагын боерды. Яракларыгызны шишеп, уртага атыгыз. Башка чара калмады. Әмер катгый. Үтәргә кирәк иде. Уртада 120ләп кылыч, шул кадәр үк хәнҗәр, ук савыты җәя өелде. Хәзер сез шишенегез инде, диде Сөем тутай. Яугирләр кыюсыз гына шишенеп, киемнәрен яу яраклары өстенә аттылар да, иярсез атлары утлап йөргән якка йөгерделәр. Сөем тутай алар артыннан: "Исмәгыйль мирзага миннән сәлам күндерегез!" дип кычкырып калды. Ләкин Сөем тутай бу җиңүгә куанмады. Шомлы җиңү иде ул. Гауга белән тулган Нугай иленә яңа гауга өстәү генә булмасмы бу вакыйга? Эшен үч шише баскан Исмәгыйль мирза шунда туктап калмас бит. Бу эшнең янган учакка яңадан кыздырган май сибу икәнен Тутай бик яхшы төшенде. Бәс, шулай булгач, даладан качарга кирәк дигән карарга килде ул. Җитмәсә, соңгы күргән төше дә шулай куша, сәфәргә чакыра. Сәфәр.
Төшендә ул тагын Ирембахны күрде. Бакча уртасындагы ханәкәдә истирахат кылып утырганда, ул йөзенә күләгә төшкәнен сизде. Кояшны ни нәрсә каплады дип күтәрелеп бакса, күк йөзендә Хумай кышы талпынып тора иде. Аның күләгәсе Сөем тутайның йөзенә, бөтен гәүдәсенә төшкән. Зур куаныч белән уянды ул. Бу төшне юратып торырга кирәк түгел иде. Гаҗәеп матур, кинаяле бу төш аның, Сөем тутайның, олы дәүләткә, бөек абруйга ирешәчәге турында сөйли иде. Изге китапларда да, әүлия телендә дә, төшлекләрдә дә шулай диелгән. Хумай кышының күләгәсе кемгә төшсә, шул кеше падишаһ була. Атасы Юсуф Мирза дөрес хыял кора. Ул кызын бер солтанга, бәккә, ханга дип үстерә түгелме соң? Шәддат падишаһны тапса, аның төше рас булачак. Аллаһ боерса. Сөем тутай кояш нурларын каплап торучы шаршауны тартты. Бүлмәгә шат яктылык ургылып керде. Тәрәзәне ачым дигәндә генә ул тәрәзә төбендә Шәддат исемен күрде. Субханалла, диде кыз. Шәддат. Тәрәзә төбендә бүтәрләнеп дия мамыгы ята. Төкнең рәвешен Шәддат дип укып була иде. Агач кайрысында да гел Шәддатка охшаш сүзләр укый. Шомартылган тактада да шуңа охшаш язу эзләп таба. Кымга сирәлеп барган чабан шыбыркысы эзендә дә ул Шәддат исемен күрә башлады. Карар өлгергән иде. 10 кешегә бер казаннан 3 казан, 10 кешегә бер шишледән 3 шишле, жан башына берәр без, һәммәсенә балта чүкеш белән берәр тимер сандал вә яу яраклары, шатырлар, киез келәм алып, 30 кызга 60 ат игәнләп, ахирәтләр кәрваны, Ирембах хакиме Шәддат падишаһны эзләргә озын-озак сәфәргә китте. Аблак бабаның тагын бер астарлы сүзен колагына элмәгән икән ул шүлдә чакта. Әтәч булып кышкырган тавыкны суе башыйлар. Кирмә ирләр өлешенә, башсыз калырсың, дигән иде баба. Җегет кыяфәтендә ул хатыннарга бәла китерде. Бишара Айсылык тутай Акмирза сүрәтендә кыз икәнен халыктан ишеткәч, агу эшкән. Комрат бинең тизгенсез хатынының да мәсхәрә булганы халыкка таралып, бикәш үзенә хәнҗәр кадаган. Хуш, ул хәзер үз сүрәтендә. Әмма һаман тынычлык юк. Хәзер аңа җегетләрдән гыш-гышрәт хатлары ява. Калын калым, алтын көмеш тиеп килеп, Сөем тутайны алып китәргә телиләр. Әмма ул яучыларны да, кияүләрне дә күрергә теләмичә кашып бара. Кая бара? Төштә күргән Ирембах падишасы Шәддатны эзләп бара. Шәддатны тапса ни булыр? Бизәп куелган бер карашкы кебек бакча түрендә утырырмы? Шәддатның хәләле булса, падишаһның яудан аудан кайтканын көтеп зарҗылармы? Әллә Кынар бинең түземсез хатыныдай әтәч булып кышкыра торган тавык бикәгә әйләнерме? Атасы Юсуф Мирза белән Аблак бабаның фикере бер иде. Хатын, хатын булырга, ир булырга тиеш. Яса канунында хатыннар дәүләт эшләрендә катнашырга тиеш диелгән. Һәр кырылтайда хан бикәләр дә сүз әйткән. Ире Уктай үлгәч, тәхет түрәгин ханшага кала. Күйек хан мәрхүмендә Таймыш бикә идарәне үз кулына ала. Мөңке хан сабый чакта анасы Сөер Күктәни бикә дәүләткә рәхбәрлек кыла. Каракылак хан вафатыннан соң Урхан бикә 10 ел тәхеттә утыра. Хубулай хан хатыны Гүкшин солтанда патшалык итә. Тимер хан үлгәч, Булган исемле хатынның хакимиятен сөйләмим дә. 100 мең иргә торган хатыннар булган тарихыбызда шөкер. Ни әйттең тутай дип, Сөмбел үз үзәңгесен аның үзәңгесенә тигезләгәч кенә, Сөембик үзенең кышкырып сөйләнеп барганын аңлап алды. Әйе, диде тутай.
Ашуым килеп бара. Тукал кебек бер мәхлук ир түрә булып утырсын да, акыллы бер хатын чүпрәккә батып ятсын имеш. Сөмбел елмайды. Эчендә олы куаныч булса да, ул аны тутайга сиздермәде. Юлга чыгар алдыннан Сөмбелтай сарайшык көтепханәсендәге гаҗәп матур бер дәфтәрдән Зәринә патшабикә турындагы хикәятне күчереп алган иде. Кунышларда, далада, шатыр тирмә эчендә ятканда укырга дип алган иде ул аны. Һич шөбһәсез, Зәринә сөйем тутайга да бик тә ошаячак. Алар кәрван юлыннан бераз читкәрәк керделәр. Тау шишмәсе янында шатыр корып, атларны көтәргә ике кыз куеп, юынып, ашап-эчеп алганнан соң шатыр күләгәсенә кереп кырын яттылар. Менә шул чакта Сөмбелтай Зәринә кыйссасын ачты. Уенчы кызлар саз кубыз алды, кемдер кулына без шишле алып, үзәңге кайышларын рәтли, кайсысыдыр ияр бауларын, кыйшканнарны тегәргә тотынды. Бар да юл эше, кул эше белән мәшгуль булды. Сөмбелтай Зәринә хикәятен көйләп укый башлады. Саккый атлы халык яшәгән ди. Саккый хатыннары ир-ат берлә яуга йөргәннәр ди. Саккыйларда хатыннар бәкләр илә бер диванда ултырган ди. Үләнүләр мондай улмыш икән. Кияү җегет бикәш кәләш белән атта узышырлар вә дәхи кылыч орышырлар имди. Җегет җиңсә, кыз аңар бикәш булыр. Кыз өскә чыкса, җә үлтермеш җегетни вә я хурлык илә азат кыйлыр икән. Саккый хакиме Кидрәй падишах ай йөзлү Зәринә солтанга үләнгәндер. Мидәй иленең хакиме Астриянгәй Кидрәй падишахка яу йөргәндүр. Кидрәй падишах яуга каршы яу чыкканда уң кул якка хатыны Зәринә бикәне куйган. Яуда каты орыш булган. Кидрәй патша яу кырын ташлап качкан. Астриянгәй куып җитеп, Зәринә бикәне иярендин алган. Кылышым күк кирсен, кызыл чыксын диеп кизәнгәндә, Астриянгәй тораташтай катып калган. Зәринәнең ай йөзенә хәйран калган. Ушбу гүзәллеккә кылыч ырмам, уг атмасмын дия бикәне азат кыйлган. Астриянгәй бөек җиңү яуласа да, башын иеп, сагышлы булып, каласына кайткан. Кидрәй патша унлата ләшкәр җыйган. Мидәй хакиме Астриянгәй өстенә яуга чыккан. Ушбусында Аллаһ аңа җиңү яулый. Астриянгәй солтанны ул әсир алган. Тоткын солтанны үлтерергә Кидрәй патша хөкем кыйла. Зәринәкәй бикәш әдәме Кидрәй падишахка әйтүр. Астриянгәй сәне җиңде, мәни әсир алды, тик үлтермәди. Син дә падишахым, тоткыныңа жан калдырып аны азат кылгыл димеш. Кидрәй падишах хәләленең гызырын һич тыңламый, солтани әсир затка кылыч күтәрә. Зәринәкәй бикәш, җәһәт кылыч алып, әсир солтанга арка куеп, хәләл әдәме Кидрәйгә каршы орышадыр. Бу орышта хатын ирен үлтергәйдер. Астриянгәй Зәринәгә бөек тәшәккүрләр илә ватанына кире китә. Куәт туплап, шөһрәт казанмакта Астриянгәй тол Зәринәгә үләнмәк истәген игълан итә. Зәринәкәй янә әйтүр язу аша Астриянгәйгә. Сән сәвәсең бәни, мен сәвәмен сәни. Тик бушка бу гыш-гышрәт, белгел. Кешеләрем разый булмас вә ярамас хәләл мәрхүм Кидрәй җаны үчүн. Илче яучылар буш кул илә кайтыр имди. Астриянгәй янә мәкдүп юллай мәхшукасы Зәринәкәй тол бикәшкә. Сән бикәшем, җаным саклап, мәни хатын илә үлтермешсән, дия, үз пычагы өстенә аумыш, җаны чыкмыш.
Сөмбелтай кыйссаны укуын тамамлап, дәфтәрен каплады. Шуның илә хикаяти Зәринә тамам, диде ул. Мутрипчылар уйнаудан туктады, тирмә эшен кайгы басты. Күз яшьләре елга булып акты. Ахирәтләр тыйла алмыйча җыладылар да, җыладылар. Сөем Тутай да кымшанмастан озак утырды. Ул күз кабакларын йомган. Сулышы сизелер-сизелмәс. Күз яшьләре бәреп чыкмасынга йомганмы ул күз кабакларын? Әллә фаҗигале язмышлар хәсрәтен эчтән генә кайгырып, сызлану аша рәхәт кичерәме? Баксаң, Сөем Тутай Зәринәнең батырлыгына шакката шатлана. Астриәнгәйнең җигетлегенә соклана, сыгына иде. Я Аллаһы Тәгаләм, Зәринәкәй Солтан Кидрәй падишаһка хатынлыкка ялгыш чыккан. Кидрәй Зәринәгә өйләнеп хаталанган. Зәринә өчен Астриәнгәй, Астриәнгәй өчен Зәринә яратылган бит югыйсә. Нигә язмыш шундый ялгыш хата кыла? Язмыш хатасы өчен нигә 3 яхшы адәм харап булды? Зәринә никахлы иренең җанын кыярга мәҗбүр булды, бәхетсез мәхәббәте Астриәнгәйне һәлак итте. Зәринә бәхетсез тол калды. Күп уйлады ул Зәринә Солтан турында. Җаны белән үз итте ул Зәринә Солтанны. Әмма Зәринәнең тоткын Астриәнгәйне гәүдәсе белән каплап, хәләл иренә кул күтәрүе Сөем Тутайның башына сыя алмады. Мондый хәлдә калса, Сөем Тутай үзе ни кылыр иде икән? Анысын ул үзе дә әйтә алмас иде. Алдагысын бер Аллаһ белә. Ни генә булмасын, Сөем Тутай әдәпсезлек вә йөгәнсезлек дошманы булса да, суфи хатын булырга теләми. Ул Кидрәй белән Зәринә хатасын кабатларга тиеш түгел. Ул үзенә тиң адәмнең хатыны булачак. Андый ир очрамый икән, юк икән, юк. Гомерлеккә ул үзен дуадак каз язмышына багышлар. Ахирәтләр юл өстендәге кунышларда, кәрвансарайларда сораша бардылар. Ирәм бакчасы вә аның хакиме Шәддәт падишаһ тугрысында белмисезме? Диделәр. Әмма дыр, бугай, ихтималдан гайре сүз ишетмәделәр. Айлар үтте, еллар йөрделәр алар, әмма юлның игешеге күренми иде әле. Вакыт үткән саен шелтерәп көлүләр кими барып, ахирәтләр бер-берсе белән сөйләшкәндә күкерт кеби кабынып китә башладылар. Сәбәпсез җылаулар күбәеп китте. Кызларны сагыш басты. Изләгәнең табылмаса, өмид һаман саен сайыгая барса, ризасызлык тернәкләнә, кешеләр җирси, күңелне сагыш яулый, бәдәнне хасталык баса шул. Нәтиҗәдә кешеләр бу җәфаларның сәбәпчесен эзли башлый. Бу шом Сөем Тутайның күңеленә дә кереп уялады. Кызлар әлегә дәшми, кызлар әлегә түзә. Барысы да эштән генә кире борылырга иде дип уйлый. Тутай югында аларның телләре ачыла, яшеренеп кенә шышын-пышын нидер сөйләшеп алалар. Озакламый алар үз арагына түгел, Сөем Тутайга да каршы әйтә башлаячаклар. Сөем Тутай моны бик яхшы сизә. Шулай күңелсезләнеп барганда, явыз ниятле кешеләр аларның юлын кисте. Ахирәтләр һәр кышлак, һәр кәрвансарайда бу як халыкларын кан калтыратып торучы хәрәмиләр һәм аларның башлыгы усал Юргабай турында күп риваятләр тыңлаганнар иде. Юргабайга юлыккан кәрванчылар 1000 сакчысы булса да, исән-сау кала алмый. Я мал-мөлкәтен биреп кытыла, я шунда кырылып бетә дип сөйлиләр иде. Юргабай белән беренче очрашуда ахирәтләр шак кашып кытылды. Хәрәмиләрнең тау-таш арасында йөрергә күнеккән атлары дала атларын куып җитә алмады. Ул көнне ахирәтләр дала түрендә тирмә корып төн уздылар. Артка чиксәләр, кышлакларга 5 кунышлык юл сузылып ята. Алга максатка бары бер юл. Таулар, кыя ташлар ураган тар сукмакка илтә. Бер ягы упкын,
bir ягы текә кыя. Берәр олы сәүдә караваны килгәнне көтеп, шул караванга тагылып кына тарлавыкны күчеп булыр иде дип уйлап, алар дала эчендә яшәп торырга булдылар. 3 көннән соң су бетте. Далада аларның тирмәсеннән башка бер шатыр, бер көтү күренми иде. Тозлы далада кем йөрсен? Кәрван килмими икән, шул уңайдан турсык тулымнарга шишмә суы да алырсыз дип, Ализәк белән Нәргатайны тарлавык авызындагы шишмәгә юлладылар. Ике ахирәт атларын күбеккә батырганчы куып, көн азагына гына кайтып җиттеләр. Ализәк сүз әйтә алмады. Ияреннән савылып төшкәндәй төште дә тирмә күләгәсенә йыгылды. Нәргатай җир жарып кычкырды. «Юргабайлар килә!» диде. Тирмәләрне, казаннарны ашыгыз җыеп, алар эшкәрәк, шүл дала эшенәрәк күченделәр. Тау шишмәсе янында ни булганы турында Нәргатай былай дип сөйләде. Рәхәтләнеп су эчтек, битләрне, кулларны юып, тулыкларыбызга су алып ияргә мендек. Кайтыр юл өстендә, тар сукмакта җәяүле бер әдәм басып тора иде. Йөрәккәем жу итте. Алда Ализәк. Әлеге әдәм йылмайып, Ализәкнең тизгенен алды. «Мин Юргабай», диде ул. «Мин сезне күптәннән аулыйм инде. Курыкмаң, миңа сезнең байлык кирәкмәс. Миңа хатын кирәк, кәләш кирәк. Без яудан кайтканда казан асып көтеп торучы сылу кирәк. Менә син», юлбасар Ализәкнең балтырын тотты. «Син күңелемә бик ошыйсың, тутай. Син миңа 5-6 юлбасар үстереп бирерсең. Мин сине алтынга маначакмын». Шул чак мин әче сызгырып атымның корсагына типтем. Ализәкнең аты да өркеп алга ыргылды. Юргабай шак читкә китеп өлгерде. Шул чак куаклар артыннан 20ләп уклы җәя күренде. Ни гаҗәп, «Атма!» дигән тавыш ишетелде. Бу Юргабай шулай каты кычкырды, дип хикәясен тамамлады Нәргатай. Шул маҗарадан соң Ализәк бик нык үзгәрде. Аз сөйләште, кубызына кагылмады. Төннәрен йокламас булды. Төннәрен тирмәдән чыгып, ул далада йөреп кирде. Сырхау басты, хәрәмиләр аның котын алган, дип ахирәтләр бик нык ялгыштылар. Сырхау түгел иде ул, саташмый ул. Юлбасарлардан да курыкмаган. Тизгенен тотып торганда, Юргабай аңа шул кадәр наз илә бакты ки, Ализәк ияреннән ава язды. Бик тиз булды бу күрешү. Ай күрде, кояш алды. Шулай да аты ыргылган чакта аның колагына Юргабайның «Төнен үзең генә шушында кил, көтәм» дип серле пышылдаганы кирип калды. Ахирәтләре йоклап беткәч, ул гел тарлавыкка Юргабай юлбасар белән күрешергә чапты. Эшне очлы күз Сөмбелтай сизде. Сөмбелтай бу хакта Сөем тутайга әйтте. Тутайның иреннәре җеп булды. Уйлап тормастан ул «Хөкем!» диде. Моны ишетеп торган Нәргатай атылып тирмәгә кирде дә, йокыдагы Ализәккә төртеп: «Тиз бул, Ализәк ахирәт, эшеңне сизгәннәр, тутай бик тә ачулы», диде. Хыянәтчегә җәза бирү өчен вакыт билгеләнде. Тик ахирәтләр җыенына Ализәк килмәде. Атын тотарга дип далага киткән кыз юкка чыкты. Алай уйладылар, булай киңәш иттеләр дә көтәргә булдылар. Озак көтәргә туры килмәде. Нәргатай тирмәдән язу кисәге алып чыкты. «Кара ясарга вакыты тар булган», диде Нәргатай. Ализәк хәнҗәр ышын канына манып язган. Анда мондый сүзләр бар иде: «Бөек тутаем Сөем, ахирәтем, ахирәткәйләрем. 1000 кәррә гафу сорыйм. Мин инде күптән Юргабайныкы. Ярлыкаңыз. Сезне бакый сәвүче Ализәк ахирәтеңез». Ализәкнең бу батырлыгына сокланган көнләшкәннәр аз түгел иде. Тыштан сүксә дә, Сөмбелтай да Ализәкнең бу кыйлмышын күңеленнән хуплады. «Сөем тутай, 29 калдык», диде. Ализәкнең язуын ашу белән йырткалап далага сипте.
Яңадан суга баргач, кызлар шишмә янындагы таш астыннан язу табып кайттылар. Язу Сөйем Тутайга аталган иде. Бөек Тутайым, бу таба Малик патша гаскәрләре килә. Юргабай белән мин китәм. Сезгә юл ачык, һич кем тимәс. Битикче Ализәк хатын. Шул көннән соң кызлар арасы еш бутала башлады. Әйтерсең лә, алда аларның һәрберсен үз Юргабайы көтеп тора. Һәм алар һичшиксез шуңа ябышып кияүгә чыгачаклар иде. Чыннан да, озакламый Малик патша гаскәрләре тау харамиләрен эзләп бу якка килеп чыкты. Ләкин Юргабайның юлбасарларыннан җилләр искән иде инде. Аның каравы, гаскәрләр белән бергә ахирәтләр алайы тарлавыкны бәла казасыз кичте. Гаскәриләр үз юлы белән тауларга менеп китте. Ахирәтләр Шыгымшак каласына таба юл алды. Шатлык качты алайдан. Ализәкнең юлбасар, ата хәрәми Юргабайга ияреп китүе барысында шөбһәле уйга ташлаган иде. Ләкин түзем бетте. Борылырга кирәк дигән көнне куанычлы бер хәбәр килде. Шыгымшак каласында шиннар тукталышында булды бу хәл. Кытайдан Иделгә, Җәрминкәгә баручы кәрванбашның юл маҗараларын тыңлаганнан соң, Сөмбелтай аңа дәште. Юл йөргәндә кәрванчының Ирамбах турында ишеткәне булмадымы икән янәсе? Кәрванбаш сакалын сыпырып куйды да әйтте. Ирамбах, Ирамбах. Бәхет вә гүзәллек бакчасын эзли чыктыгызмы ни бикәчләр? Бар, андый бакча бар. Диде дә, сизелер-сизелмәс елмаеп, ахирәтләргә бакты. Бакты да, бар нәрсәне дә аңлады кебек, һәм әйтте. Илаһи латиф вә хуш гөлбустан. Каюсының эче туп-тулы гөл вә рәйхан. Төрле-төрле нәгам белән былбыл, даим кыйлыр ирде гылгыл. Һәр агачның үзгә җимеше анда, ширбәт вә шәкәр сачмыш анда. Күрдем мин ул бакчаны бөек Бабур дәүләтендә. Сүзен әйтеп бетергәч, кәрванчы ахирәтләргә юл өйрәтте. 10 куныш аралыкта булыр ул ил, диде. Шыгымшыктан барып, Җиһангир ханлыгына чыккыш лазым. Җиһангирдан Кашгар каласына барыш кирәк. Аннан Пәшивар шәһәре булыр. Пәшивардан Кабулга ирешсәгез, алдыгызда торыр гүзәллек вә бәхет багы. Ул бакчаны күргән, ул бакчага кергән, тән вә жан сафлыгы алыр. Әмма юллар кыен, гүр газабы. Пәшивардан Кабулга чарада Хәйбәр тарлавыгын үтәсе бар. Олы кәрван вә сакчы гаскәр көтегез. Тарлавыкка үзегез генә кермәгез. Ул яклар хәрәмиләр илә тулган. Хәйбәрне кичсәгез, Кабулга тиз җитәрсез иншалла. Анда Хумаюн султан хөкемдар булыр. Агага бүләкләр биреп, рәхмәтләр әйтеп, ахирәтләр юлга чыкты. Авыр юл иде ул. Япан кырга чыккач, Сөйем Тутай уйга калды. Туктадылар. Җегетләр кыяфәтен алсалар, юлбасарлар илә кылышка кылыш орышырга, кырылырга туры киләчәк. Кызлар сүрәтендә йөрсәләр дә, аларга куркыныч, хәрәмиләрнең никахсыз хәрәм хатыны булып, гомерен кыллыкта узачак. Башта алар җегет киемендә йөрде, һәм хак, аларны ир-егеткә санап куа чыктылар. Бу орышта 3 ахирәт һәлак булды. Хәл шундый мөшкел иде, бар тик атларның җитезлеге генә коткарды. Бишара 3 ахирәтнең гәүдәләрен җир куенына тапшыра алмаганга үксеп иладылар. Кыз сүрәтенә кирип йөргәндә, алар тагын мөшкел хәлдә калды. Кичү янында аларны хәрәмиләр урап алды. Бу юлбасарларга ахирәтләрдән мал да, жан да кирәк түгел икән. 2 кыз, диде атаман юлбасар. Менә шушы 2 кызыңны бирәсең дә, әнә бара юлың. Кичү сезнеке. Бирмәсәң, 26-гыз да безгә була. Таулар арасында без сезгә кияү табарбыз. Нишләргә тиеш идесең, Сөйем Тутай? Жан өшеткеч булды бу аерылышу. Мәңгегә аерылышу.
Кызларның күзенә карамаска тырышып, ул «Алыгыз», диде. Кызлар тутайның аякларына асылынып, «Бирмә, тутай, бирмә аларга, харап итмә!» дип үксеп җыладылар. Хәрәмиләр аларны кайрып алдылар да, атларга салып, таулар арасына кереп югалдылар. Юл ачык иде. 24 калдык, диде тутай. Сөем тутай тешен кысып узак барды. Берәү дә сүз кузгатмады, әмма ул шуны яхшы белә иде. Ирамбагны тапканчы, бөтен ахирәтләре кырылып бетсә дә, ул йөрияшәк, ялгызы йөрияшәк. Ләкин бу соңгы югалту түгел иде. Алар шулай орыша-орыша кача-чаба ниһаять Кабул шәһәренә улуг падишах Бабур вә аның угылы Хумаюн солтан хузурына килеп ирештеләр. Гаҗәеп күрекле очрашу булды ул. Татлы сүзләр, гүзәл вә ләззәтле җырлар, сарайның зәүқи ләззәт бирә торган хәзинәсе, алтынлы мәрмәр сандалы тәхетләр. Субханаллах сүзен авызыңнан тартып ала. Шәһәрнең төзеклеген күреп, нәфисәи сәнгать сарайлары, ул сарайдагы нәккашлар, рәссамнар ясаган сүрәтләрне күреп, ахирәтләр бихуш булды. Сөем тутайга иң куәтле тәэсир иткән гүзәл бакча вә аның хуҗасы Хумаюн солтанның атасы Бабур падишах белән утырыш, мөсәхәбә кылышлар булды. Хәйбәр тарлавыгы янында хәтәр маҗарадан соң Кабул шәһәренә җитеп 4 көн хәл алгач, Хумаюн солтан ахирәтләр янына үзе килеп: «Дин кардәшләремез, тел кардәшләремез, ерактан килгән сөем тутай вә аның ахирәтләре, сезләр Һиндстанның илек падишаһы Мөхәммәд Бабур атам хузурына буйрыңыз», диде. Бөек Һиндстан мәмләкәтенең бөек хакиме Бабур падишах аларны Кабул тарафындагы Адинапурда үзе үстергән Багый Вафа бакчасында кабул кылды. Сәрәян атлы шишмә тирәле вә дәхи күлләр, буалар әтрафындагы җимеш агачлары, исемнәре ишетелмәгән, җисемнәре дә билгеле түгел гөлләр анда чәчәк ата. Шул чәчәкләрдә, агачларда 100 төрле тавыш белән сайрар кошлар кайнаша. Зәңгәр тавис, аллы гөлле тутыйлар колакларга рәхәтлек бирә. Арыкларда шилтерәп шишмә суага. Хуш исле, ширин вә сирин бакчага кергәч, ләззәт ефәгенә уралгандай хис итәсең. Төшме бу, әллә өнме икәнне бу бакчада айырып булмый. Өнсез калган тутайларны Хумаюн солтанның сак тавышы уятты. «Буйрыңыз, Шәһрияр бәгимнәр», диде шаһзадә. Хумаюн алдарак, кызлар арттарак йөреп китте. Арыклар арасындагы тар сукмаклардан барып, киңрәк юлга чыктылар. Кызлар су сиптергеч көпшәләрне күреп, хайран калды. «Гаҗәп», дип уйлады Сөем тутай. «Атам сарайындагы су көпшәләре көмеш. Борынгы бабам идегәй су бөркегеч көпшәләрне алтыннан эшләткән диләр. Ни кадәр бай булса да, Багый Вафа бакчасында Бабур падишах алтыннан да, көмештән дә сиптергечләр куйдыртмаган. Шүлмәк көпшәләр эшләткән». Сөем тутайның ни уйлаганын сизенепме, Хумаюн солтан булай аңлатты. «Атам Бабур падишахның гызыры шулай», диде. «Көпшәләрне кызыл балчыктан эшләп, яндырып куялар. Мондый көпшәләрдә су салкынрак та, тәмлерәк тә була». Олы сукмак аларны күл буена китерде. Күлдә аккышлар каңгылдаша. Күлдән бераз читтәрәк, ике агач арасындагы көрсидә бөек Һиндстан дәүләтенең бөек хөкемдары, атаклы Мөхәммәд Бабур падишах утыра иде. Кышлардан башка падишах эргәсендә жан иясе юк. Падишахның утырган сандалие бик тә сада, гаҗәеп матур агачтан эшләнгән. Бабур бакча киеме кигән. Яшел төстәге бизәкле читеге өстеннән зәңгәр су башмак элгән. Уң башмагын салып, аягын сул тезенә куйган.
Озын җиңле кызыл бикасап өстеннән алтын ука белән җайран сүрәтләре чигеп ясалган кыска җиңле, киң якалы көртәй кигән. Билендә асыл ташлы кыйммәтле кәмәр, билбау иде. Кәмәреннән алтын зынҗырлы кытыйшык асылынган. Хакимнең башында зур чалма, чалма маңгаенда асыл ташлы мөштек, мөштеккә кара ләкләк каурые кадалган. Падишаһ китап укып утыра иде. Аның уң ягында чия агачы чәчәк аткан, сул ягында шымырт агачы үсеп утыра. Сөйем тутай ирексездән безнең якта үсә торган агачлар янына махсус утыргандыр әле дип уйлап куйды. Хумаюн Султан шак ишетелерлек итеп: "Падишаһ күңеленә хуш килгән кунакларны гына бакчада каршылый", диде. Падишаһны күрүгә ахирәтләр бил бөгеп, баш иеп тәгъзим кылды. Падишаһ китабын ябып, янәшәсендәге көрсигә куйды. Хумаюн Султан мәгърур вә тантаналы сүрәттә атасына тәгъзим ясап сүз башлады. Бабамыз Гомәр шәйх угылы, бөек хаким атамыз Мөхәммәд Бабур падишаһ. Угылың Хумаюн Султанны йырткыч дошман Шерхан тырнагыннан коткаручы синең каршыңдадыр. Мәрхәбә вә мәртәбә, диде Бабур падишаһ. Афарин. Күрәсең, Хумаюн шаһзадә Хәйбәр тарлавыгы әтрафындагы җәйләүгә сунар чыкканында, дошманы Әфгани сур тукымы Шерхан тузагына эләгеп, күп дусларының үлгәнендә, бу тутайлар килеп чыкмаган булса, үзен дә үтерәчәкләрен тәфсилләп сөйләгәндер. Ихтимал, падишаһ кызларга шуңар да сокланып сөеп карыйдыр. Ул яна әйтте. Риваятләр йөри. Ат менәр кызлар турында тарихларда язалар. Җиһанда 46 ел гомер кичереп тә, кыз яугирләрнең кылыч, җәя белән ир баһирларны хәрабә вә тәхкир кыйлганына һич инанмас идем. Хуп, хәер ки, инде инандым. Бу каһарманлыгыгызга күрә тәхти дивандан, вәзир вузарадан, агалардан вә кем бар исә җәмгыйсе Афарин вә хуп әйләделәр. Вә Султан Хумаюн сезләргә Һиндстан инҗесе илә исмарланган шәш таҗы верир. Без падишаһым күңелемез буйырганча кылдык, диде Сөем тутай. Бөек рәхмәтләремезне кабул кыл. Нә аяныш, диде падишаһ. Ике батыр бәгимләреңез ул урышта дөнья күчкән. Җаннары җәннәттә булсын, диде Сөем тутай. Амин, диде ата белән угыл. Аннан соң, диде тутай, үземнең ерак кан кардәшем, агам кешегә Аллаһ Тәгалә ярдәмгә өндәгән мотлак. Падишаһ та, яшь Султан да ялт итеп тутайга бакты. Аларның карашында бер сөал яна иде. Ничек? Кай яктан син безгә кардәш? Син үзең кем баласы буласың? Татарларда тәгъбир йөри. Җиһан куласадыр, әйләнә дә бер басадыр, диде тутай. Бабур патша белән Хумаюн шаһзадә шигырь вә кинаялы сөбхәттә азау ярган бәхәсчеләр, астарлы гыйбарәләр остасы, һәр табышмак вә мәкальнең төбенә тиз төшә торган, төртмә вә татлы телле әһелләр иде. Шулай булсалар да, юлаучы кызның Хумаюн шаһзадәгә ничек кан кардәш булуы һәм дә җиһан куласасының бу эшкә ничек килеп катнашканлыгын аңлап бетермәделәр. Аларның гаҗәпсенгәнен күреп, Сөем тутай яна әйтте. Падишаһым Султаным, диде. Сарай каласының улуг шагыйре Сейф Сарайы Камышлы әйтәдер ки, җир кояш тирәли әйләнәдер. Түгәрәк җир түгәрәк кояш тирәсендәге бөҗра буйлап бөтереләдер. Арбабызның көпчәкләр тәгәрмәчләре, ягъни куласалары да бөҗра рәвешендәдер, падишаһым. Ә бөҗра чиксез, азаксыз, очсыз-кырыйсыз. Мәгълүм мәзәктә Хуҗа Насретдиннан сорыйлар.
җирнең уртасы кайда, диләр. Хуҗа әйтә, минем ишәгемнең арткы сул туягы баскан урында җирнең тап уртасы булыр, ди. Падишаһ белән шаһзадә рәхәтләнеп көлделәр. Насретдин хаклы, падишаһым. Шул ноктаны билгеләп, капма каршы ике якка ике мәргәлче күндерсәң, еллар узгач, алар хуҗа ишәгенең туягы урынына каккан казык янында 100% очрашачактыр. Сәйф остаз сарайы әйткәнчә, түгәрәк җир 4 фасылны кыш, яз, җәй, көзне узып, түгәрәк кояш тирәли озын гомер бетерелә дә бетерелә. Һәм һәр узган фасылына барыбер әйләнеп кайта. Кешеләр дә җир җиһанда күпме генә күчеп йөрсәләр дә, үз чыгышына, үз халкына әйләнеп кайта. Ир әйләнеп сөяген табар, ат әйләнеп тияген табар. Сөйләшү җебенең эше бик озын булса да, падишаһ өчен бу гаять кызыклы иде. Мондый фәлсәфәгә кергән суфиларны Бабур падишаһ үз юлында күп күрде. Аларның күбесе уйлый фикерли торгач, үзләре корган фәлсәфә тузагына кереп адаша, кире чыга алмас шул фикер тарлавыгында акылдан яза, һәлак була. Андый суфиларның күзе томанлы, карашы синең күзгә тукталмый. Күзләреннән шашканлыкларын күрерләр дип курка кебек алар. Бу мизгелдә Бабур каршында карт суфи түгел, япь-яшь кыз утыра. Аның карашы туры, карагаттай шем кара күзләре, ышкын шәшеп нур белән елмая. Атаклы фәйләсүфләр, мәшһүр суфилар берлә бәхәс кылырдай мәгълүматлы кыз үстергән лабаса төрки татар даласы. Җеп ошы озын булса да, бу тутай бәгим адашмас, нәтиҗәсен көтик, дип уйлады Бабур падишаһ. Хуҗалар икесе дә хөрмәтле диккәт салып, тутай бәгимне тыңлап бетерергә җыенды. Әйттем ки, падишаһым, дип дәвам итте Сөем тутай. Каты матдәләрдә генә түгел, күренешләрдә дә шикләнмәгәнлек шиге бар. Түгәрәк мәйданга 2 ат җибәреп карыйк. Берсе һичшиксез узачак. Яхшы тай артык алга китеп, артта калган ябаганың артыннан җитә килгәндә, яхшы тайны узып, алдан ябагасы чабадыр кебек була. Җиһанның туткасы түгәрәк бөҗра әнә шундый имәнгеч үзгәрешләр ясый. Мәсәлән, бер сүзне тимәне туктаусыз кабатласак, сүз үзгәрә. Арттагы аваз алдагыларын узып алга чаба, бираздан соң аны арттагылар узып китә. Сүзнең асылы алмашына сүз әүвәлге сыйфатын югалта, мотлакан башка сүзгә, әтимгә әверелә. Кабатлауны акрын әйтсак, сүз янә үз асылына кайта. Бәс артык тизлек имәнгечлеккә, гайре табигыйлеккә илтә. Җәмәгать мөхите дә шулай бер әйләнә дә бер баса. Хәтта җир йөзендә булып узган вакыйга да яңадан кабатлана. Үлгән кешеләр дә үз фасылына килеп җиткәч, янә яши башлый, янә үлә. Җиңелмәс Шыңгызлар, батыйларны да куласа басты. Бабагыз Әмир Тимер дә җиһанны куласадай әйләндерде дә, үзе дә әйләнде, мәрхүм булды. Бабамыз Әмир Идегәйдә дөньяны серле бөҗрадай зыр китерде. Урыны җәннәттә булгыры. Әмир Тимер белән Әмир Идегәй 2 дус вә 2 кан дошман. Шул 2 дус вә 2 кан дошманның торыннары менә җиһанның тап уртасы Багый Вафа җәннәтендә очрашты. Ходаның бирмеш көне тау белән тау гына очрашмый, әдәм белән әдәм очраша. Әмир Тимер оныгының баласы Гомәр Шәйх Мирзаның угылы син, Заһретдин Мөхәммәд Бабур падишаһ. Синең угылың Хумаюн солтандыр. Иншаллаһ, шулай торырмыз, диде Хумаюн. Хумаюн солтанның дөньяга килеше китапларда язылган, шөкер. Хиҗрәттән соң 911 сана үткәч, 1505 елда Сыйыр елы бетеп килгәндә, Зөлкәгъдә айының 4-сендә, сишәмбе көнне, кояш балыклар йолдызлыгында чакта Кабул шәһәрендә Хумаюн дөньяга килде.
Сөйім тутай туктап тын алды. Бабур падишах сокланыш вә аптырашта иде. 3 тәүлек якыннан күрешеп яшәгәнлектән, Хумаюн Султан бу батыр тутай бәгим вә шикәр телле кызларның мөгъҗизаларына ияләшә төшкән. Шуңа күрә бик аптырашта түгел иде. Бу әңгәмә атасына бик тә хуш булганлыгына куанып, ул йылмаеп басып тора бирде. Дөрес, хак, диде падишах, һәм урыныннан калыкты. Яртылаш, бихуш падишахыңны тулы бихуш итәргә теләсәң, үзеңнең кемлегеңне бәян иткел, эй гүзәл бәгим. Шул чак агачлар арасыннан кояш чыга башлап, Хумаюнның күләгәсе Сөйем тутайга төште. Сөйем тутай йылмаеп әйтә куйды. Падишахларга падишах Мөхәммәд Бабур падишах. Каршыңда гәүдәсенә, шәһрәсенә Хумай күләгәсе төшкән бер зат тора. Дөрестән дә, бу җавап падишахны аяктан йыкты. Бабур тәхетенә кире утырды. Беренче угылы тугачта Бабур падишах моңарчы күз күрмәгән, колак ишетмәгән бай туй уздырды. Хумай кошының күләгәсе төшкән әдәм һич шиксез зур түрә була. Аның беренче угылы да үз урынына падишах булсын дип ата кеше сабыйга Хумаюн аты куштырды. Атминәр дала кызы буларны каян белә? Әстәгъфируллах, диде Хаким, аптыравын яшермәенчә. Мәшаллах вә мәшаллах. 7 иклимнең 5-сен гиздем. Сайрар кош теле белән татлы сүз сүзләгән һәм дә кулда гаделлек кылышы уйнаткан бундай шәһриярны очратмадым. Бирсен Ходай, син инде мәртәбәдә басып торасың. Амин, диде Сөйем тутай бәгим. Идегәй әмир Тимер әмирнең кияүедер. Тимер әмирнең иң шәһрияр кызы Ак шәһрәнең беләге бабамыз Идегәйнең мендәре булган. Идегәйнең угылы Норадындыр. Аның угылы булса Вәккас, аның угылы Муса, аның угылы минем газиз атакаем Юсуф Мирза булыр. Мин Сөйем тутай атлы торырмын. Угылым Хумаюн шаһзадә, диде Хаким. Син миңа олуг бәйрәм ясадың бүген. Каршымызда Нугай йортының олуг мирзасы Юсуф кызы Сөйем тутай бәгим пәйда булды. Падишах аягына басты да, кочагын ачып, Сөйем тутайга таба атлады. Килең, килче яныма, кышыйм үзеңне, диде. Сөйем тутай атасына сыйынгандай, падишахка якын килеп, яңагын аның күкрәгенә куйды. Мәрхәбә вә мәртәбә, диде падишах. Хош килдең, сөйекле бәгим. Шуннан соң олы кунаклар шәрәфенә олы мәҗлес җыелды. Мәҗлис барышында Бабур падишах угылы Хумаюнның колагына пышылдады. Хумай кошының шәүләсе төшкән тутай бәгим Хумаюн Султанның Сөйем бикәсе булырга тумаганмы? Диде. Атакай падишах, диде Хумаюн Султан. Дала кызында дала хылкы булса? Адинапурдагы багый вафада күп тапкырлар истирахат кылганда, Сөйем тутай бер хакыйкатькә төшенде. Бу бакча Иранбахтан да гүзәлрәк булып чыкты. Димәк, ул теләгенә иреште. Фани дөньяда да җәннәт бакчасы төзеп була икән. Бабур падишах белән озын-озак сөйләшкәндә дә бу хакта сүз булды. Сөйем тутай нинди максат белән Иранбахны эзләп, куркыныч мажаралы сәфәргә чыкканлыгын әйткәч, падишахның йылмаюы югалды. Ул сабыр, әмма җитди кырыс тавыш белән диде ки: Сабыйлык хыялы. 8-9 яшымда мин дә эзләдем. Атакаем Гомәр шәйх бу бикәр эштән мине тыймады. Угылының китап укып, хыялга батканына ул, ихтимал, куангандыр гына. Үсә төшкәч, хыялый хәяттән ул айныр дип, атакаем мине бу уемнан айырмаган. Бәтшәләр,
мирзашыклар белән бик озак эзләдем Иранбагны. 12 яшымда, 899 сәнәдә, юлбарыс елында, атамның тәхетенә насип кылынгач, аңладым ки, Иранбаг ул хыял, әмма Иранбаг дип аталмаса да, Багый Вафа исемендәге гүзәл бакча корып була икән. Сөем тутай өстәп куйды. Иранбагтан да, хыялдан да гүзәлрәк ул Багый Вафа. Ләкин айырмасы бардыр. Шәддәт Хаким үзе корган җәннәт бакчасында бер мизгелдә хаяти ләззәт кичерә алмый вафат булган, диде падишах. Бакчада атналар буе истирахат кылганнан соң, Хумаюн Сөем тутайны иң зур көтөпханәгә алып керде. Көтөпханәнең зурлыгына, китапларның күплегенә сокланмау мөмкин түгел иде. Китап йорты белән чагыштырганда, падишахның сарае кечкенә алачык кебек. Казан, Кырым, Хаҗитархан, Сарайшык шәһәрләрендәге китаплар алачыкта, ханнар үзләре алтын сарайда. Биредә исә тәртип пөхтәлек, серлелек, һәр китапка, кулъязма дәфтәрләргә олы хөрмәт хакимлек итә. Падишах үзе дә, солтаннар, шаһзадәләр дә монда аяк очына гына басып йөриләр, пышылдап кына сөйләшәләр. Китап монда патшадан да олуг зат. Монда йөзәр хаттат бакшылар китап күчереп яза, китап төпли, шәкертләр китап тышлыгына бозау тиресеннән эшләнгән күн ташый. Язын җәен янгыннар була, диде Хумаюн. Янгын була калса, китапларның күчермә нөсхәләре икенче бинада саклана. Сөем тутай бүлекләп куелган, аңа таныш булмаган язу белән язылган китапларның муллыгына шак катты. Хумаюн Султан әйтте. Биредә Рум, Фрән, Юнан, Чин, борынгы Һинд кулъязмалары саклана, диде. Көтөпханәдән чыккач, Хумаюн Султан Сөем тутайны тагын да зуррак бинага алып керде. Иң зур мөгъҗиза аны шунда көтә икән. Сөем тутай башта һич ни аңламады. Йортның түшәме биек, тәрәзәләр дә киң якты иде. Тәрәзәсез диварларга бихисап рәсемнәр эленгән. Дивардагы рәсемнәрне әрҗә белән кыршаулаганнар. Бу бина, диде Хумаюн Султан, осталар ханәсе, нәккашларның, рәссамнарның рәсем ханәсе. Яу күренешләре, затлы тәхеттә утыручы түрәләрне, жануар киек, тау шишмәләрен карап йөри торгач, тутайның башы әйләнә башлады. Хумаюн Султан аны бакчага алып чыкты. Атам Бабур падишах Шираздан да, Тәбриздән дә, Дәһлидән дә, Ахра каласыннан да осталар чакыртты. Һиндлы нәккашлар Әфгани, төрки рәссамнар, хурду осталары эшли монда. Гаҗәп, диде тутай. Ислам сүрәт ясарга кушмый. Жансыз сүрәт ясаган бәндәнең җанын кыямәт көнендә шул сүрәтләр сорар, ди. Сүрәтче җанын бирмәс өчен йөгерер, ди. Куып җитеп, сүрәтләр аның җанын алып, үзара бүлешерләр, ди. Хакмы шул? Хумаюн Султан тутайның хикәятен елмаеп тыңлады. Сөеп-сөенеп тыңлады ул Сөем бәгимне. Сокланып тыңлады. Рухында да, тәнендә, бәдәнендә дә ир батырлар белән алышырлык гаярлек саклаган шушы тутай бәгим әле балагына икән. Әкиятләргә ышана икән. Хумаюнның кычкырып көләсе килде. Сөем тутай үпкәләр дип ул тыйылып калды. Шулай да җавап бирүне кирәк тапты. Хак булырга тиеш, диде Султан. Бик тә хәтәр, әмма бик тә яхшы булыр иде шулай булса. Тутай аңламады. Ни өчен? Диде ул. Бишара сүрәтче кызганыч түгелмени? Хумаюн Султан Сөем тутайны бакчаның аулак пычмагына аккышлы күл буена алып баргач, агач күләгәсендәге көрсигә утыртты. Үзе аягүрә калып, аңламас шәкертенә дәрес өйрәтүче остаз кебек сөйли башлады. Рәсем ясаучы үзе гаепле, диде Султан. Сүрәтеңә жан иңәрлек булмагач, бу эшкә алынма.
Башка файдалырак һөнәр сайла. Арба яса, бик күрекле эш. Тире илә, күн, кайыш яса, рәхмәтле шөгыль. Маллар көт, шабан бул. Тукымың аш булмас. Әмма куәң булмагач, сүрәткә тотынма. Тотынгансың икән, ахирәттә җавап бир. Гөнаһсыз җансыз сүрәтләргә җаныңны яргалап бир. Аларның гаебе юк. Син аларны шулай җансыз яраттың. Ясаганда ул рәссам үз җанын кыеп сүрәткә салмаса, рәссам була алмый, Тутай бәгим. Ул гарипләр, жан талаучылар гына үрчетәчәк. Шын рәссам өчен ахирәт куркыныч түгел. Шын рәссамның сүрәтләренә ясалып бетүгә жан керә. Жанлы гүзәл сүрәт ясаган сайын сүрәтченең жаны кими бара. Шул сәбәпле шын рәссамнар озын гомерле булмый, иртә үлә. Әмма ахирәттә ул рәссам мәңгелек жанга ия булачак. Ислам жансыз сүрәт ясарга кушмый дип шәрехләп буламы? Була, диде Тутай. Аллаһ Тәгалә киң күңелле, миһербанлы вә кудрәт иясе. Аның гүзәллек яраткан бәндәсен ярлыкарлык кына миһербанлыгы бардыр иншаллаһ. Я әдәмнәргә зәүқи ләззәт бирердәй жанлы сүрәт иҗра кылган рәссам җәза урынына Аллаһтан савап алырга лаек түгелме? Без атам белән мөмин мөселман, Мөхәммәд өммәтеннән. Худага шиксез шөкер, ислам өчен газават юлында күп йөргәнбез. Иншаллаһ, алда да шулай булыр. Әмма нәккашлар, рәссамнарның иҗра кылган әсәрләрен без Коръәни Кәрим берлә бәрабәр саклыйбыз. Без ислам төркиләре, әмма Һиндстанда мәчетләр белән янәшә Будда сарайлары салдырабыз. Ислам киң күңелле булырга куша. Сүзе текәнгәч Хумаюн Солтан Сөем Тутайның йөзенә бакты. Кызның йөзе бимазалы иде. Әле генә ишеткән сүзләрдәге яңалык Тутайның ихтыярын алган иде. Ул сүзсез генә су өстендәге аккошларга карап торды. Күз карашы кошларда, күңел күзләре Хумаюнда. Солтанның үзенә текәлеп карап торганын күргәч, Тутай әйтте: "Мин хәзерендә һич сүз таба алмыйм. Ни дияргә дә белмим. Сөйләгәнең минем өчен ши кайыштан бәйләнгән төен. Монысына җавап кайтармасаң да була", диде Хумаюн Солтан. Сөем Тутай елмайды да әйтте: "Сөаленә күрә җавабы булыр", диде. Икесе дә көлеп җибәрде. Сөем Тутай Хумаюнның сүз башлавын көтеп, җайлабрак утырды. Сөем Тутай аның ни әйтәсен чамалый иде. Хумаюн Солтан үзенә үзе кода, үзе исеменнән аңа яучы сыйфатында сүз башлаячак. Солтан кыюсыз гына былай диде: "Сөем Тутай бәгим, зинһар гаҗәпсенмә. Атаң Юсуф мирза еракта. Син үзеңә үзең баш. Бәс, йоладан тайпылып, мин дә үз баш сүз әйтәм. Хумай кошының күләгәсе икебезгә бер юлы төшсен иде." Хумаюн Солтан сүзен өзде. Сөем Тутай читләтеп әйткән сүзне аңлап бетерсен дип түгел, Тутайның ике күзендә дә яшь күреп ул шөбһәгә калды. Шатлык яшьләреме ул? Әллә кайгыдан шулай яшь түгәме Сөем Тутай? "Кичер, Солтаным", диде Тутай. Ул җиңеннән кулъяулык чыгарып, яшен сөртте. Хумаюн әле һаман аптырашта иде. "Мин аңладым сине, Хумаюн Солтан. Сине аңлаганга күз яшьләрем бәреп чыкты. Мине Солтан бикә итеп никахлашырга теләвең минем өчен сөйләп бетергесез мәртәбәдер. Күптин күп, шуктин шук рәхмәтләрем сиңа. Мондый бәхет һич кемгә дә тимәс. Әмма мең кәррә кичер, Хумаюн Солтан. Мин кабулга килен булып төшә алмыймын. Күп уйладым мин бу бакчада. Мин бәхетсез яратылган бугай. Мәхәббәт белән мәҗбүрият орышы арасында һәлак булырмын ахрысы. Төшләремдә генә күрдем мин Иранбагны, Шаддат падишаһның
мәхшуқасы булдым. Уянып киткәч тә мин Ирамбах вә Шаддад исемен кушып, күп тапкырлар саташтым. Ни газаплар аша узып, мин хыялыма ирештем. Менә мин җәннәт багында утырам. Каршымда Шаддаддан да затлырак солтан үземне хәләллеккә сорап тора. Мәҗбүрият, мөһимият дигән упкын айыра безне солтан. Айлар, еллар ята ул упкында. Монда гүзәл бакча инде күптән шау чәчәктә. Ләкин минем кирәгем юк бу бакчага. Баксаң, Шаддад падишах түгел икән мин шашып истәгән. Юк, Шаддад түгел. Миңа бакчасы кирәк икән. Ләкин ул бакчаның үз ягымда булуы әүвәлге шарт. Бәс шул сәбәпле мин Шаддад падишахны тапмыйча ук югалтырга мәхкүм ителгәнмен. Бу сүзләрне сөйләгәндә Сөем тутайның ике күзеннән яшь өзлексез агып торды. Хумаюн солтан аның фаҗигале тавыш илә сөйләвеннән, күз яшьләрен тыя алмавыннан ни кылырга белми гаҗиз булып калган иде. Ихтимал, ул Сөем тутай никахтан баш тартыр дип уйламагандыр. Бәлки, ул шул сәбәпле каушап калгандыр. Мәхәббәт солтанны алыштырганнармыни, ул кыйылып төшкән бишара хәлдә. Сөем тутай аңа ашынып карап торды да, янә үксеп, солтанның ике кулын алып, кайнар яшьле йөзенә куйды. Шул кулларны үбә-үбә күз яшьләренә чылатып бетерде. Кичер мине Тәңрем хакына, хатын булып киләлмәсмен синең катыңа, дип такмаклады ул. Әммә атаң илә син солтанны мәңге онытмам, истән чыгармам. Без синең илә абый белән сеңел. Хумаюн солтан сагышлы елмайды да әйтте. Мәҗбүрият зинданыннан кач син, Сөем бәгим, диде. Үзең уйлап тапкан бу канунны юкка чыгар. Син азат кыл рухыңны вә бәдәнеңне. Янә уйлап бак, бәлки... Юк, солтаным, диде тутай. Мин кире чыгалмаслык тарлавыкта. Мин мәҗбүрият кылы. Сүз әйтелгән. Аны тотып булмый. Сүзне тотып булмый. Мин сүз кешесе. Кара, тутай, диде солтан. Бу бакча, ул сарайлар, рәсем вә ул китаплар, биеп торган атлар, һәммәсе дә синеке булыр. Әй җаным солтаным! Ул атлар да, китаплар да мине тарта. Солтан Хумаюн да мәхәббәт каһарманыдыр. Беләм. Ул сарайлар, бу бакчалар эчендә яшәү бөек бәхет булыр иде. Тик үз язмышым көтә мине. Ихтимал, ул карадыр, фаҗигаледер. Ил өстен бәлки күптән инде Хумай түгел, кара кышның шомлы шәүләсе каплагандыр. Урышларны туктатып, сезнең ил үз җаена яши. Гүзәллек вә камиллеккә ирешү сезнең максат. Ә бездә далада, Казанда вә Кырымда, Хаҗитарханда тузан, болыт вә булганчык су. Ул Идел буе мәмләкәтләрендәге буталчык мөнәсәбәтләр, Мәскәү белән Казан, Кырым белән Нугай дошманлыгы, арадагы кан кыйгыш урышлар хакында солтанга тәфсилләп сөйләде. Менә мин шулар арасына кайтырга тиеш, дип Сөем тутай сүзен тамам итте. Хумаюн солтанның игътибары никахтан читкә китте ахрысы. Ул кабат бу хакта сүз кузгатмады. Алар чишмә суы белән битләрен юып, бу эшкә нокта куеп, сагышлы карашып, бакчадан чыктылар. Карт кыз. Бу сөйләшүдән соң да әле ахирәтләр кабулда сарай янындагы аерым хәнәдә озак яшәделәр.
Сөйем тутай сәгатьләр буе көтепханәдә укып утырды. Аннан соң остаханәгә кереп, нәккашларның балчык буяу изгәнен, кысаларга киндер тарттырганнарын озаклап күзәтеп йөрде. Кызлар багый вафадан кайтып кермәделәр. Ниһаять, яңгыр фасылы узгач, зур-зур бүләкләр алып, падишах көтепханәсендә бахшылар күчергән бизәкле, сурәтле шаһнамәнең, Хөсрәү вә Шириннең төркичә нөсхәләрен һәм башка бик күп китаплар төяп, алар кайтыр юлга чыктылар. Хумаюн Султан аларны 10 куныш ара үз гаскәре илә озата барды. Алар җылашып, кочаклашып аерылыштылар. Шулай итеп, йөрәкләрендә мәңге ачылмаячак мәхәббәт бөреләрен алып, Хумаюн Султан Кабулга, Сөйем тутай бәгим Җаекка кайтып китте. Хумаюн Султаннан аерылгач, аны сагыш басты. Ул бүз тарланын ашыктыра төшеп, алгарак чыкты да рәхәтләнеп җылады, бушанды. Үҗәтлеге, кирелеге аркасында Хумаюн Султан никахыннан коры калганына ашыну да, юл йөргәндә югалткан дистә ярым ахирәтен искә төшереп, үзгәләнү дә иде бу. Хәрәмиләргә хатын булып калганнары, канлы урышларда һәлак булганнары, Кабулда чакта хасталыктан жан биргән ахирәтләре турында уйласа, ул һәр вакыт жаны белән җылы иде. Хумаюн Султан никахыннан баш тартуда ахирәтләрнең фаҗигале язмышы да аның бәгыренең гомергә төзәлмәс җәрәхәте булып калыр. Һава бузылганда үтереп сызлый торган буын кебек, әледән-әле ачылучы иске яра кебек, әҗәленәчә үзе белән йөрер. 30 ахирәтеннән 14-те исән калып, үзе белән 15-нчесе булып, атасы Юсуф Мирза биләмәләренә, туган җире Айдалага, бүз тарланның тоягы баскач, зиһене яктырып киткәндәй булды. Һәм ул ашык күрде. Ияр, кылычын ташлап, ул һичшиксез падишахка чыгачак. Бәхәссез, ул Аллаһ кушса, күп бала табачак. Бай көтепханәсе илә истирахат бакчасын үзе корачак. Ә илаһи мәхәббәт, диде ул үз алдына. Мәхәббәт татымый гүр иясе булачакмынмы? Мәхәббәт. Сөйем тутай мәхәббәттән башка яшәмәс. Иренә булмаса да, баласына булыр мәхәббәт. Иренә булмаса, иленә булыр ул мәхәббәт. Әмма иремне сөймим дип, үзен кимсетмәс, дошманын сөендермәс. Ихтимал, уртак баланы сөю бала атасына да күчәр. Бәлки, ул булачак иренә бер күрүдә гашык булыр. Бирсен Аллаһ. Амин бүрук. Сабый кыз булып сәфәр китеп, ничә ел мажаралы гөрбәттә йөреп, Нугай иленә җиткән кыз бикәш кайтып килә. Далага дөя көтүе таралган. Көтү янында 2 карт шабан белән 7 атка атланган бер үсмер кайнаша. Сөйем тутай аларга кычкырып сәлам бирде. Шабаннар аның кем икәнлеген тиз аңлады, җиргә төшеп баш ордылар. Үзләре бер туктаусыз "Сөенче, сөенче, тутайыбыз исән сау, сөенче, сөенче, Юсуф бәктән сөенче" дип кабатлыйлар иде. Юсуф бәктән? Диде тутай. Ялгышмы әйтегез? Картлар моннан 1 ел элек Шәйх Мамай түрәнең вафат икәнлеген һәм дә сарайчыкта тәхеттә Юсуф бәк калганын сөйләп бирделәр. Бабаң Муса түрәдәй, атаң Юсуф бәк тәхетендә картайсын, амин, диде шабаннар. Амин, диде ахирәтләр. Бу сөенеш өчен Сөйем тутай шабаннарга 3 дирхәм ташлады. Бирегә кил, дип ул көтүче үсмерне чакырды. Буйрың тутакаем, диде көтүче. Башым өсте, йөз түбән, буй сынулы, тез шүгүле. Мә, диде тутай бәгим. Калага йөр. Атам Юсуф бәккә хатны җиткез. Үсмер сөенче алырга дип сарайчыкка чапты. Газиз атакаем Юсуф бәк. Әссәламу галейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Узакламастан өйдә булырмын. Жаным сине сыгынды, тәнем һамам сагынды. Мунча яктыр. Ташы шартлап кыза торсын. Хода кушса, тиз күрешербез, диелгән иде хатта. Сөенечкә бу җегеткә Булат хәнҗәремне, бүре бүркем, кыла тунымны багышлаң, зинһар. Илгизәр ахирәтләрнең аз санлы алайын каршыларга бөтен халык эшен ташлап,
күшәгә чыккан иде. Каршыга көтүче үсмер чабып килә. Аның өстендә кылатун, башында бүре бүрек, билендә хәнҗәр иде. Җегетнең авызы кылакта, аны бәхет баскан. Ул башкаларның да бәхетле булуын тели иде. Үзе туктаусыз кычкыра: "Сөенче! Сөенче! Сөем Тутай кайта! Сөем Тутай кайта!" ди. Тутай янына җиткәч, ул былай диде: "Сөем Тутай, Улуг бәк Юсуф агам түрә сине сарайында көтәчәк. Ул җәйләүдән кайтып төште. Балак мирзалар да шунда." Җегет шабып узды. Балак мирзалар дигәне яучы кодалардыр ахырсы. Кемнән икән ул балак мирзалар? Балакларына күрә үзләре, үзләренә күрә түрләре, түрләренә күрә түрәләридер, диде Тутай. Нәргәтай җегет артыннан: "Кемнән? Кайчан?" дип кычкырды. Җегет нидер әйтте. Арттагы ахирәтләр җиткерде. Егет Шәйбани хан токымыннан дигән икән. Тутайның чырае коелып төште. Ул үз алдына мыгырданып: "Хан баласы", диде. "Хан баласы түгел, чабан баласы. Себернең кайсы баласы буе җитмәс агачка үрелә? Иртеш буе Тубыл Шәйбани токымы аккырттан мәллә яучылар?" Хумай кошының канаты тигәннән бирле Сөем Тутай теләк теләде. Аңа буласы ир падишаһ султан булсын, хан яки шаһзадә булсын, һич югында бәкләр бәге булсын дип Аллаһка ялварды. Менә аның теләге кабул булды. Ходай Хумаюн султанны бирде. Менә хәзер Аккорт ханзадәне алдына куйды. Аккорт Шәйбани хан токымы. Шәйбани үзе Шыңгыз ханның оныгы Батый хан белән бер туган. Казанның иң мәсләксез, иң булдыксыз ханнарының берсе Мамыкның оныгы Аккорткамы ул хатын булсын. Бөек Бабур падишаһка, Хумаюн султанга дошман йортның хан бикәсе булып рисвайда калсынмы? Нәселнең тамыры тирән, баганасы бар. Әмма ни хәл итсен соң бичара кыз? Тубыл Себер ягына тартмый аның күңеле, юк. Бәс ул кода яучыларны рәнҗетмәенчә генә кире борырга атасын күндерер иншалла. Шәһәргә җитәрәк атлар үзләреннән үзләре тибешрәк атлый башлады. Атлау юыртуга, юырту томырылып шабуга күчте. "Һәйдә!" дип кычкырды Тутай кызларга. "Тизрәк элдерт, безне анда кияү түгел, эссе мунча көтә." Дошманнарны җиңеп кайтучы батырларны да булай алкышламаганнардыр. Олы бәйрәм ясады халык. Сарай капкасына җитәрәк бәтшәләр, мирзачы гыланнар һәр атны тизгеннән алып Тутайларга иярдән төшәргә булышты. Халык аларны алкышлый, бикәләр каршыга чыккан, әмма сарай агалары, кунаклар күренми иде. Юсуф бәк кызы Сөем Тутайны, юл киемнәре, кандагай шалбар кигән кыяфәттә кодаларга күрсәтергә теләми иде ахрысы. Мунча кирип ял иткәч, өс-баш алыштыргач кына үз янына чакыртыр мөгаен. Сөем Тутайның шыгымчы хылкын белгәнгә, бер генә бикә дә, бер генә дая да аңа якын килмәде. Ир затыннан бары берәү, кымбат атагына арлы-бирле үз мәшәкате белән ду килә, оланнарны ашыктыра. Бар, мирзам, йөрең. Атларның туягына су төшмәсен. Туктамагыз, йөреңнәр, ди. Сөем Тутай хатыннар халкына бер юлы гына сәлам биреп, кымбат атага: "Бәйләүләрдә китаплар ата сакын", дип берәр мәгънәсез туктатмаса ярар иде дигәндәй, тиз-тиз генә мунча өенә кирип китте. Ахирәтләре җылаша даялар, сарай бикәчләре белән кочаклашып күрешә калды. Аның белән Татлыбик, Сауфия, Нәргатай беренче булып чишенде. Юл киемнәре берәм-берәм мунча алдына өйлә барды. Шишенеп биткәннәр эссе мунчага узатырды. Мунча шаулап кызган иде. Ахирәтләр ләүкәгә тезелешеп утырды. Ләүкә такталары аларны көтеп кызган. Ух, әлләлә, мәлләлә, анакайларымла, газиземне пешердем дип шаяра көлә торгач, бераздан тынып калдылар. Хәтәр якканнар мунчаны. Димәк, атамның миңа үпкәсе юк, дип уйлап куйды Тутай. Үпкәсе булса да, яучылар хөрмәтенә шулай кыйланадыр. Күкрәгеннән табанына хәтле тире алъяпкыч бәйләгән хамамчы хатыннар кирип, шаулап торган ташка бер ужау су сипкәч, Сөем Тутай пошаман уйларын онытты.
Бу ни хикмәт икән мунча дигәнең? Эссегә чыдап булмый. Кайбер кызлар түзә алмыйча чыгып йөгерде. Сак суламасаң, үпкәң киеп чыгар валлаһи. Кызлар акрын гына тирли башлады. Маңгай пешә, колак пешә, кул күтәрсәң тырнак пешә. Әмма әрнүләр белән бер рәттән рәхәтлек кичерәсең. Бусанудан соң тир ага. Тузанлы чәч астыннан агып, кайнар тир маңгайны җебетеп, кирне ияртеп алып китә. Айлар буе билне буып йөргән кайыш бау эзләре кайнар һава бәрелүгә әрни дә рәхәтлек биреп узып китә. Күпме гомер үтеп, нинди маҗараларга очрап, максатка ирешеп, күп кайгы вә югалтулар аша ата йортына кайтып, кайнар ләүкәгә йыгылган сөем тутайга бу мәл Иранбахтан да, Багый Вафадагы истирахәт кылыштан да ләззәтлерәк иде. Ахирәтләре дә бәхетле кебек. Карлыгачлардай ләүкәгә тезелгән ахирәтләре тир бөртекләренең күкрәкләр буйлап агып, киндеккә кереп, киндек чокыры тулгач, агым булып, газизләренә юл алганын гамьсез генә карап утыралар. Кайсылары күм-күк булып төзәлгән кылыч җәрәхәте җөйләрен сак кына сыпыра. Сөем тутай ахирәтләренә карап илмайды. Өлгерделәр, тулыштылар. Иң шандыр, иң сабый Сауфия дә яшь бикәш булырга әзер. Ни өчен елмайды соң тутай бәгим? Алар өчен сөенеп елмайды ул. Тутай ахирәтлек антын инкар итәчәк. Кызлар әлегә бу турыда белми. Ул аларның күбесенә ирек бирәчәк. Телиләр икән, каласы килгәннәр аның ахирәте булып калсын. Һәрбер кыз өстеннән ант алыначак. Калганы алар эше. Тагын эссе дулкыны китереп бәрде. Кызларның тыгыз тулы тәне изри, йомшара, кызара төште. Иреннәре җим көтеп торган кош балаларының авызы кебек очлаеп сузылган. Шул теләкле иреннәргә карап, сөем тутай үз алдына уйланып куйды. Җим көтми ул иреннәр. Эсседән дә бүлтәймәгән. Ул иреннәр җегет иреннәрен көтә. Сөем тутай ике ушы белән ләгәннән талык су алып, татлы бикнең ашык авызына сипте. Ул айнып өлгергәнче, сөем ужау белән су шумырып, авызларын ябарга өлгермәгәннәргә дә өлеш чыгарды. Тутай хамамчы хатыннар кулындагы яңа пешкән себеркәчләрне алып, кемнең кай җиренә эләгә, кемнең кай җире кышыта, аллап, артлап шаба, кыйный башлады. Мәгез, алыгыз! Җегет кирәкме сезгә? Ир кирәкме сезгә? Мә, алыгыз, мә дип, үзен дә, кызларны да хәлдән тайганчы шапты. Шыршу көлеш мунчаны яра язды. Кызык та, рәхәт тә булды. Бу уен тутай бәгимнең кызларга кол итеп түгел, үз итеп, тиң итеп карау билгесе иде. Алар әлсерәп, ара-тирә һаман көлешә-көлешә, янә ләүкәгә сузылдылар. Бераз тирләгәч, талык су белән куенгач, хамамчы хатыннар эшкә тотынды. Алмаш-тилмәш әйләндерә-әйләндерә, икешәр себеркәш белән кызларны шапканнан соң, Себердән, Казаннан килгән юкә мунчаласы белән күбек кабартып, юындыра башладылар. Аннан янә шаптылар. Татлы бикә: "Китер әле сепергецне, үзем шабам", дип хамамчы хатынга эндәште. Хатын ишетмәдеме, аңламадымы, сорады. "Нә дидең, тутай? Сепергецне бир әле дим." "Нәмә соң ул сепергец, Нишләп сепергец булсын ул? Сепергец дип күчә себеркесенә генә әйтәләр кана", диде хамамчы. Хамамдагы шабынгышка себеркәш диләр. "Китер алайса себеркәшеңне, үзем шабам", диде Татлыбик. "Безнең Туратау ягында", диде башкорт ырыу кызы Бәрия. "Безнең Туратауда минлек диләр себеркәшкә. Безнең Иртештә муены авырткан, аркасы имгәнгән кешегә кайын яфраклы муенлык пешереп ябалар. Муенлык аның исеме. Безнең Болгар ягында биллек дип әйтәләр", диде Айтулар тутай. "Биле сызлаганда да, умырткасы авыртканда да, мунчада пешереп, биленә биллек каплыйлар." "Ху, диде Сөем тутай. "Бер себеркәшкә ничә атау? Сепергец, себеркәш, минлек, муенлык, биллек. Сезнең якта ни диләр?"
Бу сорау Софиягә төбәлгән иде. Бездә, диде ул, бездә мунча хамам юк. Хамам юк, диделәр бер авыздан. Ничек юк? Юк, диде София җыламсырап. Урыс шәһәрләрендә мунча булмаганга, әйтерсең, ул гаепле. Бу мөгъҗизалы яңалык иде. Ашык сөйлә әле, диде Сөем тутай. Кайда юыналарсың кешеләр? София Пасха бәйрәме алдыннан кешеләрнең елга бер мәртәбә эссе мичкә кереп, ләгәндә юынганлыкларын, җәен буада су кыйнганлыкларын сөйләде. Ахирәтләре аптыраган иде. Ничек инде мунчасыз юынмыйча яшәргә мөмкин? Елга бер түгел, атнага бер чабынмасаң да, шир басала баса. Ә менә бу яфраклы нәмәне нәчүк әйтәләр соң урыслар, диде хамамчы хатын. Бездә ишек алды себерәләр аның белән, диде София. Веник дип әйтәләр. Ха! Дип кычкырды Бәрия. Гел безнең төсле әйтәләр икән. Биник ни дә, минлек ни. Баядан бирле эшсез торып зарыккан хамамчы хатыннар башлыгы мунча яңгыратып кычкырды. Кая! Китерегез әле биник, минлек, муенлык сепергетсләрегезне. Хәзер аңларсыз ничек аталганын. Тәннәре кып-кызыл булганчы икешәр минлек белән бик шәпләп шапканнан соң, минлекчеләр чыгып, юучылар керде. Булары һәр кулына ат кылыннан үргән бияләй киеп, тәнне муеннан аяк өчен әхәтле сыдырып төшерергә тотынды. Тәннең үле күзәнәкләре, кавыклар кир белән бергә аралашып, токмаш-токмаш булып бөтерелеп, кыл бияләйгә ияреп чыга. Арка якта эш беткәч, кыз йөзе белән әйләнә. Хамамчы янә үз эшенә тотына. Үз эшен белеп, сөеп, ләззәт белән башкара булар. Хамамчы хатын ара-тирә. Ах, менә шулай тутай, дип кабатлый. Кыл бияләй кызның күкрәк төйреннән узганда, хамамчы каты басмый, бияләй тияр-тимәс кенә, сак кына ышкылып китә. Күкрәк төйре бөке кебек кинәт атылып чыга. Шул чагында кызның бер тезе күтәрелә төшә. Кыз ихтыярсыздан җиңелчә генә ыңгырашып куя. Кыл бияләй яңадан күкрәккә якынайганда, кыз ләззәтнең кабатлануын көтеп ята. Ләкин тәҗрибәле кулдагы кыл бияләй мөһим җирне сикереп уза. Шунда кыз кеше бу ләззәт белән еш шаярырга ярамаганлыгын аңлый. Кыл бияләй белән тән сыпырганда кызларның күбесе шушы хисне татый. Әмма изге вә яшерен яңалык турында бер кемгә дә әйтми. Шуңа күрә һәр кыз бу хикмәт минем белән генә булды дип уйлый. Кыйынып, кибешеп, ахирәтләр шәй өенә керде. Шәй ишеп, тирләп, янә эссе мунчага кереп тир куганнан соң, алар суынып, тән корытып хәл алды. Кәсә-кәсә салкын кымыз эчтеләр. Менә шунда аларга кайнар ризык китерделәр. Üzülеп карын ашкан, эш тәмам бушаган иде. Сәфәр тутайлары гаҗәеп зур теләк белән тәгам җыйды. Ул арада төн төште. Ахирәтләр салкынча караңгы бүлмәләргә кереп, аппак чиста тәмиз җәймәләргә, түшәк ястыкларга ятып, йокыга чумды. Аларның йокысын яхшы саклар өчен тышкы якка ир-җегетләрдән эшкәридә хатыннардан сак куелды. Сөем тутай бәгим уянмастан 2 тәүлек йоклады. Аның уянуын зарыгып көтүчеләргә, Юсуф бәк белән яучы мирзаларга бу 2 тәүлек гасыр сыман озын тоелды. Көттеләр. Түземнәре җитәрлек иде. Әмма көтүләре генә заяга булды. Сөем тутай төнлә торып, яшертен генә атасы янына керде. Җиткән кызның үз ятакханәсенә иңүен өнәп бетермәсә дә, сагынгандыр. Уяну белән атасын күрергә ашыккандыр дип, Юсуф бәк бу хакта сүз кузгатмады. Чөнки сагынылган, саргайылган иде. Хәл-әхвәлләр сорашып, Бабур падишаһ белән Хумаюн солтаннан сәлам вә хатлар тапшыргач, тутай атасына янә бер язу бирде. Бусы тагын ни нәмә? Дип, Юсуф бәк кәгазне сүтте. Бу хатта. Сәүгеле атам вә сайынлы кунакларга Сөем тутай бәгимнән. Аллаһ Тәгалә гыйнаяте илә кыйсмәт кодрәтенә күрә мин ерак сәфәргә китәргә мәҗбүрмен. Йөришем 2-3 елга сузылыр. 1000 кәррә кичерү сорап ялварам.
Юсуф бәк кызы Сөйем Тутай бәгим, диелгән иде. Юсуф бәк сикереп торды. Яхшыдан яман туган, дип кычкырды ул. Атам, атакаем, шаулама, диде кыз. Мин бер кайда китмим. Бары тик кодалар киткәнче шүлешенә Абулак баба янына гына барып кайтам. Кызым кашып киткән дип шушы хатны сунарсың. Шәйбәниләр илә араң туры калыр. Син гаепле түгел, мин тәрбиясез гаепле булырмын. Тәрбиясезлекнең аргы ягына чыктың. Юсуф бәк шуннан башка сүз әйтә алмады. Мәрхүмә хатынының төсе буларак кызының йөзенә бакты. Аның багышында әллә соң бу кызның бер ким ягы, артык җире бармы? Кияүгә чыгарга атлыгасы урында атка атланып кияүдән каша дигән шикшел бер уй кабынып алды. Кызы сизгер, моны тиз күреп алды. Бу шикшел сөалгә аның җавабы әзер иде. Хафаланма, атакаем, диде Сөйем Тутай. 16 яшьлек бикәчләрдән бер җирем артык түгел, һәм ким җирем дә юк. Бәк ялварганда итеп. Күршебез Шайбани хан нәселе бит, диде. Алар син үлеп сөя торган ирбет чикләүгә ташучы, агач бирүче, кеш сусар сатучы бай ил. Һәм ниһаять син көтә торган дәрәҗәдәге кияү. Тамырларында Шыңгыз канага, ханзадә. Сөйем Тутай атасы алдындагы келәмгә тезләнеп утырды. Атакаем, диде ул. Казаннан килгән яучы гына яучы. Казанда сиңа ир булырдай хан да, ханзадә дә юк, диде бәк. Алайса Кырым кала, диде кыз. Анда күп бит шаһзадәләр. Кызыма яучы юллагыз дип ярлык языйммы? Әдәм рисвайы. Юсуф бәк чынлап та ачулы иде. Теге чакта Кырымның яшь султаны Сафа Гәрәйгә бирергә дип, мин Бакчасарай хәтле Бакчасарайга кәрван йөрдем. Күпме мал, бүләк алып бардым. Килешеп кайттым. Ә син ахирәтләрең белән кашып киттең. Эзләмә, эзләтмә дә имеш. Шуннан соң айда узмады, Сафа Гәрәй Казанга хан насип кыйлынды. Инде хәзер бусыннан качасың. Ханнар, султаннар бит алар санаулы гына. Каян хан кияү табып битерим мин сиңа, әдәм рисвайы. Ата кеше сүзен әйтеп битерде. Юк шул, дип уйлады бәк. Юк, бәйләп кенә озатыр иде берәү булса. Кызы аның сайын атасына йылыша барып, аның тезенә башын куеп тыныч кына әйтте. Атакаем гынам, мин көтәм, диде. Күңелем сизә, теләгәнем миңа килер. 2 ел элек ни дигәнеңне оныткансың, кызым. Сәфәр йөреп кайткач, мин синең ихтыярыңда дидеңме? Дидем. Нәтиҗә? Нәтиҗә булачак, атам. Мин дигәнчә булачак. Юк, булмады. Бәйләп кенә озатасы да бит. Аңа шансаң, үз дигәнен итмәсә бер хәл кылыр. Аллаһ сакласын. Сабый чакта бөгелмәгән, хәзер бөгелмәс. Сынар. Тешең татлы булсын, атакай, диде Сөйем Тутай. Мәче йөргәндәй, тавышсыз басып чыгып китте. Икенче көнне иртәнге намаздан соң кунакханәдә тантаналы рәвештә яшь бикәч Сөемне Аккорт шаһзадәгә ярәшү мәҗлесенә бөтен чакырылу гөләмә килгән иде. Бары тик булачак килен белән аның ахирәтләре генә күренмәде. Киленчәкне көтү хәттин ашкач, диванбик кереп, түрәм Юсуф бәк, Тутайның сиңа атап язган хаты бар, диде. Сөйем Тутайның ахирәтләре белән ерак сәфәргә кашканы беленгәч, кодалар сүз астына зәһәр салып, теш арасыннан гына. Шуктин шук рәхмәтләр, Юсуф бәк, олыладың, дип мәҗлестән китте. Бишара бәк 1000 тапкыр гафу сораса да, бүләк санак биреп юмаларга тырышса да, илче яучылар бүләкләрне алмыйча, бүләк урынына зур үпкәләү күтәреп кайтып китте. Мәҗлеснең яме качты. Кунаклар таралды. Юсуф бәк бушап калган ханәнең баскычына утырып калды. Аның янында диван бий тора икән.
Ул Юсуф бәккә сак кына әйтте. Олуг түрәм, илгә бәлә җыймыйсыңмы? Бер кызыңны тыймайынча, диде. Исмәгыйль Мирзаның бу 2 елда сиңа ни күләм зәхмәт кыйлганын үзең беләсең. Барымта артыннан барымта, карымта артыннан карымта. Нуга иле Булгарстанга әйләнеп бара түгелме? Инде хәзер арт күршебез Ак Урда да, Шайбанилар да безгә терәк булмас. Хатын заты ул сабый чакта гына тәмиз булгай. Соңра аталавыш, ягъни булгаткыч таякка үрелә. Дөрес сүзлилә ул диван бей. Барысы да мәгълүмдер. Шулай янган йөрәккә кызган май сибә, ахмак бей. Барысында өстенә өйгән бит. Гүзәллеге, Хөсрәүләрең, Юсуфларың, Рөстәмнәрең, Мәҗнүннәреңне хуштан яздырырлык. Карашы сихерченеке, кыланышы зиһенченеке. Нишләтәсең аны? Исмәгыйль Мирзаның азау ярган яугирләрен анадан тума чишендергән ул җен кызына кизәнсәң, ни буласын Аллаһ кына беләдер. Вахҗир, Баракил, Хәйбәр тарлавыкларын, тозлы далаларны узып, Кабулга җитеп, Бабур падишаһның үзе белән музакәрә кылып, анда укып, 2 диягә тиеп китап алып кайткан бу каһарман кызга камчы орсынмы атасы? Аллаһ хәерле кылсын, диде дәбәк, авыр калкынып эшкәригә кереп китте. Атасына ул тиз кайтам дип чынын әйтсә дә, вәгъдәсендә тора алмады. Шүл алашыгына килеп җиткәнче үк алар күрде. Ваха агачлыгы янында 1-2 дия тора. Еракта тагын берничә кушкыл күзгә шалына. Көтү таркау. Аблак баба үлем ястыгында ята иде. Карт бик куанды. Балаларым, диде дә үнсез калды. Эш башланды. Таралган көтүне җыярга 5-6 кыз чыгып чапты. 1-2 кыз савылмаган дөяләрне саварга кереште. Калганнары тиз-тиз генә кыюдан су чыгара башлады. Шалтыр-шултыр табак савыт, казан юып, учак тергезеп җибәрделәр. Бабаның тагын бер сүзе булды. Шәй, диде. Аның куллары йөрми, аяклары да укмашып каткан, картның башын чак кына күтәреп, кашыклап шәй эчерделәр. Аблак баба бик канәгать иде. Бераз хәл алгач ул: Аллаһ Тәгалә аузыма су тигезеп торыр өчен җибәргән фәрештәләрдерсез, диде. 2-3 көн узуга шүл карты күзгә күренеп тернәкләнә башлады. Сөйләшүе кыен булса да, кирәген әйтте. Фалич сукты. Башлап бу якны кырын-кырын йөрдем. Яна бу якка китереп урды. 3 тәүлек мендем ятакка. 7нче көн ятам. Шушылай жан тартырга әзерләнеп беткән идем. Аллаһның рәхмәте. Ахирәтләр утын кизәк җыеп, абзарга кайтарып иделәр. Корыт, тура киптерделәр. Мал суеп, тутырма, казы элделәр. Шулай итеп, айдан артык гомер узды. Аблак баба янында 4 кызны калдырып, Сөем тутай атасы йортына кайтып китте. Язда Аблак баба вафат булып, 4 кыз да шүл эшеннән чыкты. Сөем тутай белән ахирәтләр бу гомер эчендә атасының көтепханәсен тәртип итеп, алып кайткан кул язмаларны коры урынга тезеп, һәр китапның кайсы бүлмәдә, кайсы тиземдә, кайсы киштәдә, кайсы урында икәнен бик тиз табар өчен айрым җәдвәл төзеп куйды. Дала да онытылды, ияр кылыч та тузан җыеп ята. Ахирәтләрнең чабышкыйлары да симереп үшәнләнде. Кыз ахирәтләрнең шулай өй ташламас булып яшәүләре сарай халкы өчен бик тә куаныч иде. Кымбат атагына ара-тирә зарлангалый. Әрәм иттеләр җылкыларны. Аша да ойы да аша, шулаймы айгыр эше? Аптырагач кымбат ата Сөем тутайдан рөхсәт алып, ахирәтләрнең юртакларына яшь мирзалар, уланнарны атландырып, үзе дә Бүстарланны иярләп, даладан әйләнгәләп кайта торган булды. Ак бәкәл дә, Бүстарлан да сабырланган.
Хәзер Комбат атаның үзенә дә иярдән төшәргә күптән вакыт иде. Сөем тутайны баштарак сарайда, калада тотып булмый иде. Хәзер кусаң да көтепханәдән чыкмаска әйләнде. Китапка шатлап ябышты. Аның серен китапларны тәртипкә төзүче ахирәтләре дә сизми, белми иде. Белсә дә, иң якыннары Сөмбелтай, Татлыбик, София, Нәргатай гына беләдер. Сөем тутай сәяхәтнамә атлы китап яза иде. Ул бөтен күргәннәрен, уй-фикерләрен, сәфәр маҗараларын кәгазьгә терки, язганын яшерә, һич кемгә күрсәтми. Сәяхәтнамә язылып, 3 дәнә күчерелеп, 3 явыздан, яңгырдан, янгыннан, яудан саклар өчен төрле җиргә яшереп куелырга тиеш иде. Китап язылып бетте, шөкер. 3 каләм белән күчерә башларга вакыт. Сөем тутай сарайчык көтепханәсен тәртип итеп бетергәч, ахирәтләре белән бергә сирәк кулъязмаларны берничә нөсхәгә күчерә башлады. Аның бу эшенә төрле кеше төрлечә бәя бирә килде. Берәүләре кияүгә чыгып, бала үрчетәсе урында китап тузаны эчеп сула бара дисә, сарай хаттатларының башлыгы Мустафа бакшы Сөем тутайның китапка мәхәббәтен күреп куана, җае чыккан саен тутайны хуплый, аңа сокланып карый иде. Сөем тутай гарәпчә язылган китапларны гына түгел, уйгыр, чин-кытай язуларында укый күчерә. Сөем тутай хәзер сирәк көлә, ат бәйгеләренә чыкмый, үҗәтлек белән кәгазь өстенә иелеп, көннәр буе утыра, укый, яза. Аның ханәкәсендә, көтепханәдә учма-учма, кышак-кышак каурый каләм торыр иде. Казан, Агыйдел ягыннан килгән караванчылар аңа бәйләм-бәйләм каз канаты ташый. Бөтен хаттатлар да камыш каләм, сөяк каләм, тимер каләм белән язуны хуп күрә. Сөем тутай бәгим бары тик каз каурые белән генә яза. Бу гадәт аңа әнисе Сойгылы бикәдән калган. Казан әтрафындагы кабан күлләрендә йөзгән бихисап казлар каңгылдашуы, каз өмәләре турында сөйләп, кызын Казанга гашыйк иткән ана, гел каз каурые белән генә язган ана, үзе дә сизмәстән кечек кыз Сөемнең күңелен мәңгегә каз каурыена, казлар иле Казанга, каз өмәләренә бәйләп куйган. Камыш каләм язганда сызгыра. Шул сызгыру Сөемнең тешенә тия. Тимер каләм тиз күгәрә. Сөяк каләм артык каты. Менә ичмасам каз каурые, мал. Хәреф бурмаларында үзе йөри. Тиз бозыла бозылуын. Бозылганын кәрҗингә ташлап, яңасын алып язасың. Көтепханә эчендәге салкынча тынлык, серлелеккә, салмак тормышка күнегеп җиткәндә генә Сөем тутай бәгимнең күңеленә шом инде. Бу билгесез шомның фаҗига көтү икәнен аңлады ул. Төшенәме керде бу шомлы хәтәр шикләнү галәмәте, әллә өнендә булдымы? Ярым караңгы, салкынча көтепханәнең иң аулак пычмагында ул гадәттәгечә язып утыра иде. Аның янында таныш түгел бер дәрвиш пәйда булды. Сәлам бирмәде, сәлам алмады Сәйер карт. Тутайга карамыйча гына кыңгырт тавыш килә. Койрыклы йылдыз килә, диде. Синең күңелең шуңа тыныч түгел. Син кем? Монда ничек иңдең? Дип сорады Тутай. Сәйер карт аның сүзен ишетмәде дә. Якыная, койрыклы йылдыз. Койрыклы йылдыз баш өстеннән узганда, дөньяга 2 афат килер. Миһербан вә гүзәллек иясе вафат булыр. Шул төндә үк Мәкер вә Дәҗҗал угылы дөньяга килер. Шулай диде дә серле карт дәрвиш юкка чыкты. Тутай бәгим нишләргә белмичә аптырашта утырды. Кем үлә, кем туачак дип сораганчы, әлеге дәрвиштән җилләр искән иде. Күпме генә сорашса да, көтепханәгә кем кергәнен берәү дә әйтә алмады. Бу сәйер вакыйга турында ул төрлечә уйлап бакты. Төшенә кергәнне өндип бутыймысың әллә? Ул көнне Сөем тутай бәгим һич кузгалмыйча эңгер төшкәнче укып утырган иде бит.
арыган ми галәмәте булып, эңгер-меңгердә юк нәрсәнең дә күзгә күренүе ихтималла баса. Шул көннән соң аның йокысы качты. Урык-сурык йоклаганда күргән төшләре өндәге вакыйгалар белән бутала башлады. Ул көтепханәгә йөрмәс булды. Көннәр, айлар ялгыз утырып, еш-еш өнендә дә, төшендә дә Хызыр Ильяска охшаш серле дәрвишне күреп, гел ханәкәсеннән чыкмаска әверелде. Табибларны да, имтымчыларны да күрергә теләмичә, ахирәтләре алып килгән китапларны укып, нидер язып, ашавын да ханәкәдә генә ашап яши башлады. Чыннан да, бер сөем Тутай гына сәер халәттә түгел иде. Бик күпләрнең күңеленә билгесез шом иңде. Эш пошулар, сәбәпсезгә җылаулар артты. Сылтаусыз, карымтасыз гына кеше үтерүләр ишәйде. Хәтта мал туарларда ашаудан айырылып, шымырайып нидер тыңлый, ниндидер билгесез куркыныч көтә иде. Җир тетрәү алдыннан шулай була диләр. Койрыклы йолдыз якынайганны бөтен узгынчылар, кәрванчы сәүдәгәрләр бик еш сөйләп, ваба мур киләсендә әйтәләр. Шом өстенә шом өстәп, сихерчеләр, шаманнар да котышкыч гарасат булачагын сөйләп уза. Ул төнне Сөем Тутай бәгим бик яхшы хәтерли. Юл язма дәфтәренә төгәл көнен дә теркәде. Һиҗрәтдин соңра 936-да Юлбарыс елында, Җомадил ахир айының 10-нчы төнендә таң беленгәч, куркып уйгандым. Яна мин төшемдә Иранбахта пәйда булып, Шаддат падишаһ белән кочаклашырга дип якынайганда, каракыш заһир кылып, Шаддат падишаһны чукып талап үлтермеш. Аннан соңра каракыш мине чукый тырный башлады. Күземне чукыганда уйганып кытылмышмын. Шул төнне койрыклы йолдызның дала өстеннән ышып, көнбаеш ягына киткәнлеген әйттеләр. Узгынчылар Хаҗи Тархан, Кырым вә Юнан Фрәнк илләрендә бик каты җир тетрәгәнлеге турында хәбәр итте. Мур үләте чыгып, аяклы маллар кырылулар, Казан ягындагы мөселманнарның күпләп үлүләре дә булды ул елны. Әкренләп койрыклы йолдыз онытылды. Әмма әлеге сәер дәрвиш Сөем Тутай бәгим күзенә тагын күренде. Тагын шулай эңгер чак иде. Тавышсыз гына ханәкәгә кереп, Тутайны куркытты. Тутай ялангач иде. Ул куркып өстенә идән келәмен каплап өлгерде, ләкин дәрвиш аңа диккәт итмәде. Диварга сөйләгәндәй, Тутайга бакмастан сөйләнә башлады. Койрыклы йолдыз искәртеп китте. Мөселманга зыян эшләп китте. Койрыклы йолдыз тагын яңадан пәйда булыр. Ул вакытта Мөслимнең бу як дәүләтләрен җир йоткан булыр. Әүвәл Казан юк булыр. Аннан Нугай, Хаҗи Тархан китәр. Себер китәр. Кырым йыгылыр. Сөем Тутай бәгим ни өчендер чыгу ишегенә ыргылган иде, дәрвиш юк булды. Бу төнне ул иптәшкә Нәргатай белән татлы бикне чакыртып китергәч кенә йокларга ятты. Беренчесендә дә сәер карт дөресен әйткән дип уйлады Тутай. Йолдыз киләсен ул алдан әйтте. Сүзе рас килде. Шул төнне ике фаҗига булачагын, изге бер әдәмнең дөнья куячагын һәм дә шул ук вакыт бер мордарның туачагын әйткән иде. Сөем Тутай бу турыда улуг илче булып Мәскәүгә бөек князь Василийга баручы Хуҗа Хөсәйн Мирзадан ишетте ки, 936 сәнәдә, Юлбарыс елы тарихында, Җомадил ахирның 10-нчы төнендә Заһретдин Мөхәммәд Бабур падишаһ вафат булган. Сәер дәрвиш менә кем турында әйткән булып чыга. Иклимне шәшәкле бакчага күмгән шагыйрь рәссам Бабур падишаһ дөнья куйган төнне ул куркыныч төш күреп уянган иде. Мәлгун каракыш менә кемне чукып үтергән икән. Сәер мусафирның әйткәннәреннән икесенең рас килүе, койрыклы йолдыз белән Бабурның үлеме Тутайны тетрәндерде. Бәс өченчесе дә мөселман халыклары өчен Җаллат мәлгунның тууы да дәрвиш әйткәнчә рас киләчәк. Кем туды ул төндә дөньяга? Кайсы патшалыкта үсә ул?
дөньяга кырылыш вә мәкер китерәчәк Дәҗҗал угылы Дәҗҗал. Бу хакыйкатьне үз җилкәсендә татыгач кына, нәкъ төшендәге котышыргыч кара кош кебек, колак борыннары өзелеп, малы таланып, нәселе кырылып беткәч кенә, ул дәрвиш юраганнарның өчесе дә рас килгәнен аңлар. Шундый авыр уйлар мөхитеннән аерылыр көн дә килеп җитте. Койрыклы йолдыз күренгәннән соң 3-4 ел узгач, барабаннар дөпелдәтеп, быргылар кышкыртып, харап та олыдан кубып, зур даудан җиңеп кайткандагыдай, Юсуф бәк 100 җегете белән Иделдән сарайчыкка кайтып төште. Улуг бәк Юсуф түрәнең сазап калган сөекле кызы Сөем Тутай бәгим Казан ханы Жан Галигә кияүгә чыга икән дигән хәбәр тиз таралды. Бу хәбәрнең ил өчен куанычлы яклары байтак иде. Дала кануннары кушканча, күкрәге тулган һәр кыз 12дә буламы, 13-14 яшьтәме, һич соңламый кияүгә чыгарга тиеш. Хәтта өлгереп җитмәгән кызның да булачак иренең йортына төшүе язык саналмый. Киленчәк булып өлгергәнче, яшь кыз иренең олы хатыннары тәрбиясендә үсә. Киләчәктә ничек ир хатыны булып яшәргә кирәклеген өйрәнә, сабак ала. Кыз өлгергәч кенә никах укыла. Шуннан соң гына ул ир куйнына керә ала. 18 яшьлек Сөем Тутай бәгим яшьтәшләренең инде 3-4 баласы бар. Ханзадәләр, абруйлы мирзалар башта Тутайга яучы җибәреп ары бетте. Соңра Юсуф бәкнең кире биткән карт кызына яучыларның юлы өзелде. Сөем Тутай бәгим Шыңгыз хан тукымы булган шаһзадәләрдән килгән яучыларны да кире бора торгач, көтепханәсендә утырып калды. Әнә шул утырып калган 18 яшьлек кызга тагын яучылар килгән. Кемнән диген әле син? Казан тикле мәшһүр Казан йортының япь-яшь ханы Жан Галидән, Шыңгыз тукымыннан. Бәс Сөем Тутай бәгим көткәненә иреште. Ул ханбикә булачак. Казан мәмләкәтенең беренче бикәсе булуны аңа Аллаһ Тәгалә үзе насыйп иткән. Кайный Казан каласы. Урыс баскынчыларына багышлап куелган һәйкәлне шартлатырга кирәк. Ярамый. Ни өчен? Ул һәйкәл татарның җанын рәнҗетмимени? Рәнҗетә. Әмма ул һәйкәлне шартлатсаң, һава дулкыныннан Сөембикә манарасы җимерелеп төшәчәк. Үзара сөйләшүләрдән 1969 ел. Ай күрде, кояш алды. Сөем Тутайны Казанга озату мәҗлесе бер атнага сузылды. Кәләшне алырга килгән кияү җегетләре дә, яучы кыдалар да бик канәгать иде. Сөем Тутай белән Җангали ханның туена Нугай урдасының бөтен асыл затлары да чакырылы иде. Илче кыдалар, чакырылы кунаклар бөтенесе бер юлы Юсуф бәк рәхбәрлегендә Казанга юл алды. Олы кәрван, бай кәрван иде бу. Дала тутырып бирнәгә жылкы, дөя, куй маллары, сандык-сандык затлы киемнәр, кыйбатлы асыл ташлар, кызыл мал бара. Офыктан офыкка сузылган кәрван үзәгендә Сөем Тутай атасы Юсуф бәк белән янәшә атлый. Икесе дә бәхетле күренә. Сөем Тутай былай гына максатсыз гына күккә карады. Һәм аның йөрәге жу итеп куйды. Кәрван өстендә биектә салмак кына кара кош очып йөри иде.
Юсуф бәк сөйекле кызының ханбикә булачагы турында уйлый, Казан йорты белән туганлашудан күрәчәк файда, керәчәк мал, киңәячәк дала җәйләүләрне күз аллап елмая, ишетелер-ишетелмәс кенә айдала көен җырлый. Юсуф бәкнең татлы хыялларын бүлеп, «Һоу, таш кишүгә җитәбезме әле?» дигән аваз яңгырады. Аңа җавап буларак кәрван башының «Каранар дөя сүлдәсен уздык» дигәне ишетелде. «Озакламый уңга борылырбыз, аннан таш кишү булыр». Юсуф бәк атын бераз тыя төшеп, арткарак калды. Сиздермәскә тырышып, кызына бакты. Сөем тутай тирән уйда иде. «Гүзәл», диде Юсуф бәк эштән генә. «Гүзәл». Моңлана кыз. Шулай инде ул, кияүгә чыгу бер яктан шатлык булса, икенчеләй әнә шулай уйлата. Яшен ташыдай җитез, шая кызны алыштырганнармы ни? «Кызым», диде бәк. «Ардыңмы әллә? Бар, арбага кирип ят». Сөем тутай атасының тавышына сискәнеп куйды. «Юк, атакаем», диде. «Бер дә арымадым». Сөем тутай җавап урынына ияге белән өскә, һавага ымлады. Юсуф бәк күккә карады. «Нәрсә?» диде ул. «Тилгәннән курыктыңмы? Аптырама, кызым, кәрванга иярүче кошлар күп була ул». Атасы Юсуф бәкнең биектәге кара кошны күрмәгәнен Сөем тутай бик яхшы аңлады. Һәм авыр сулап: «Тилгән генә түгел шул, атакай. Анда үләксә козгыны кара кош», диде. Шул шомлы кара кош Мөхәммәдияр белән кызча Гыланны Хаҗи Тарханга кадәр сагалап, озатып барган иде. Шул кара кош Хаҗи Тарханнан бакча сарайга да ияреп килде. Кызчак белән алар шунда аерылды. Мөхәммәд Гәрәй ханның фәрманы белән Таргын углы Кылынтай кызчак хан сараена угыланнар мәктәбенә алынды. Ата белән балага аерылышуы бик кыен булды. «Анакайыма сәламемне күндер», диде кызчак аерылганда. «Күрешергә язсын», диде ата. Шулай буҗра буйлап сәяхәттә йөри торгач, Мөхәммәдияр хаҗи Казанына кайтып, хан чишмәдән су эчеп, туган туфрагына баш орып намаз укыды да өенә юнәлде. Күңеле дөрес сизенгән икән. Алачык буш, котсыз иде. Бичара карчыгы Җәүһәр бикә гүр иясе булган. Үзенең васыятына күрә мәрхүмәне урман алачыгы янындагы яланга җирләгәннәр иде. Кабер янында ул карчыгы рухына Коръән укыды. «Бердән бер угылыбыз, кырчактан сиңа бик күп сәлам, анасы», диде. Шул көннән соң Мөхәммәдияр гел үз алдына сөйләнә торган булып китте. Ни булса да, мәрхүмә хатыны Җәүһәр бикәгә эндәшә, аның белән киңәшә, хәтта кайчак хатынын ачуланып ташлый. «Ай, Җәүһәр бикәшем, ялгышкансың син мине көтмичә. Ай көттем, ел көттем, дисеңме? Шулай шул. Озаграк йөрелде шул. Юл бит. Үлеп калсам ни әйтер идең?» Ул бөтенләй урманга күченде. Заманалар тыныч түгел иде шул. Буҗра буйлап сәяхәт иткәндә Мөхәммәд Әмин хан да гүр иясе булган. Аның урынына әнә Шаһ Галине хан иткәннәр. Тапканнар хан итәрдәй кеше. Хезмәтчеләр ярдәменнән башка ияргә менә алмаган шул күсәне каян казып чыгарганнар диң? Мәскәү эше, карчык. Бәсиләй кенәз кул уйный монда. Әҗем ханга әйттем мин, моннан 25 ел, ширек гасыр элек әйттем. Ут белән уйнама дидем. Шул сүзем өчен сарайдан сөрделәр дисеңме? Шулай булды шул. Шаһ Гали хан Мөхәммәдиярны эзләтеп кешеләрен җибәргән иде, ләкин эшенә Мәскәү шымчылары тулган хан сарайга Мөхәммәдияр бармады. Хастамын диде. Барган булса да аны яңа баштан сөрәчәкләр иде. Хан артыннан хан алышына, кайсысын хупларга, кайсысын хурларга белмәс идең.
Булат бәк ширин булганда, Казан тәхетендә бер генә ханда тыныч вә озак идарә итә алмаячак карчык. Әдәм көлкесе. Кая бара бу дөнья? Казанга жүнле хан таба алмыйлар. Мәскәүгә яраганы Кырымга ярамый, Кырымга яраганы Булатка ошамый. Әнә, хәзер тәхеттә бишара Жангали хан утыра. Озак утырмас дисеңме? Дөрес әйтәсең, бикәм. Дивана ул. Бу тәхеттә акыллы булсаң да утыра алмыйсың, дивана булсаң да. Мөхәммәдияр сөйләнүеннән туктады да, кабер өстендәге чәчәкләргә су сибә башлады. Чәчәкләр арасындагы чүпләрне ара-тирә алгалады да, сөйләнүен дәвам итте. Әй карчык, күрешергә язсын дип аерылышкан идек тә, язмаган икән шул. Кыршак угылың да күрешергә язсын дигән иде. 13 ел узды. 13 ел узды менә аерылышканга. Мөхәммәд Гәрәй хан үз янына алды угылыбызны. Хәзер Сәгадәт Гәрәй ханның жан сакчысы. Мәхәббәт батыр. Күрә алмый киттең, карчык. Шулай сөйләнә-сөйләнә, ул алашыкка кереп, ашыкмыйча гына сорнайын дивардагы шөйгә элде. Кәгазь каләм алып язарга утырды. Язарга кирәк анасы. Язып калырга кирәк. Шулчак ерактан быргы тавышы ишетелде. Аучы быргысы түгел иде бу. Димәк, Жангали хан да аны эзләтә. Ул арада аланда тояк тавышлары, ат пышкырганы, кемнәрнеңдер сөйләшкән авызлары ишетелде. Хуҗа булдырга чыкты. Атлылар алдыннан килүче яугир картны күргәч, "Әнә үзе!" дип кычкырды. "Мөхәммәдияр остаз!" Атлылар унлап кеше иде. Атлары ярсу, үзләре дә кабалана. Нинди ашыгыч шомлы хәбәр китерделәр икән? Алгы җегет куйныннан хат чыгарды да Мөхәммәдиярга сузды. "Остаз, сине сарай чакырта", диде. Мөхәммәдияр төргәкне сүтте. Хат Юсуф бәктән иде. "Сөекле кардәшебез Мөхәммәдияр остаз, Аллаһ Тәгалә гыйнияте илә сөекле кызым, сөем тутай Жангали хан белән никахлаша. Тутайның теләге дә шул, син аңа исем кушкан идең. Никахны да син укысаң иде. Сөембикә Тутайның ханбикә булуы бөек вакыйга. Ә менә Жангали хан кебек пешмәгәнгә хатын булу, балга дигет тамызу кебек", дип уйласа да, остаз бу чакыруга риза булды. Аларның туен берничә ил бер юлы күп чыгым ясап бергә уздырды. Мәскәү, Касыйм ханлыгы, Нугай урдасы, шәһри Казанның барча олылары бик күп бүләкләр алып килгәннәр иде. Туй бер юлы 3 зур мәйданда, Кунак атавында, Ханбулында, Арша кырында оештырылды. Затлы тирмәләрне түгәрәк буйлап урам-урам ясап, зур күчәләр калдырып кырдылар. Түгәрәк мәркәзенә кияү белән кәләш өчен аппак киездән атау йорт куелды. Жангали хан белән Сөембикә туе вакытында күрше илләр яу эшләрен туктатып, барымга шабу, кан үче, карымта кайтаруларны шигереп тордылар. Һәр 3 мәйданда да көрәш, атлы уеннар, ук ату, аркан тарту кебек ярышлар башланды. Жангали хан белән Сөембикә иң башта Кунак атауындагы җыенга барып, халык белән бергә 3 көн бәйрәм иттеләр. Оннан соң аларны аппак атлар җигелгән туй арбасына утыртып, Арша кырындагы аппак атау йортка төшерделәр. Монда да алар 3 тәүлек уеннарда катнашып, куәтле көрәшчеләр бәйгесен һәм мәргәннәрнең ук белән атып ерактагы карашкыларга тигезүләрен тамаша кылып, истирахат кичерделәр. Соңра бөтен халык Ханбулын мәйданына җыйналды. Туй уеннарының иң кайнары шушында, Ханбулында башланды. Жангали хан белән Сөембикә уенга икесе дә аппак атта төштеләр. Акбузатлар сыртына тирлек җәймә урынына затлы зәңгәр келәм җәелгән. Келәм өстенә ияр салынган. Иярдә аппак кием кигән хан белән Ханбикә. Гаҗәеп сылу күренеш иде бу. Мәйданга алар килеп керүгә, барча мутрипчы бергә тантаналы көй уйный башлады. Хан белән Ханбикә мәйдан түгәрәге буйлый атларын биетеп, атлатып кына йөреп киттеләр. Халык аларны алкышларга күмде.
Алар да халыкка сәлам юллады. Сөембикәнең кыяфәтенә карап сокланмаган кеше калмады. Аның иярдәге мәгърурлыгы, аты тайпылганда да иярендә төс калуы, горурлыктан вәкарьлеккә күчмәенчә халыкны сәламләве, тизгенне кирәк чакта шәншә бармагы белән генә тартып, атын теләгән якка йөртүе дә гаҗәеп бер осталык, матур тамаша, мәһабәтият күргәзмәсе иде. Бөкшәебрәк утыручы Җангали ханга игътибар итмәделәр дә кебек. Бөтен күз Сөембикәгә текәлгән. Халык яңа ханбикәгә үлеп гашыйк иде. Хан сандалие янында кунаклар өчен көрсиләр куелган, аларда кәттә кодалар Әмир Юсуф утыра. Икенче якта Җангали ханның якыннары, олы бәкләр урнашкан. Булат бәк белән Гәүһәр Шат бикә ханның уң кул ягында иде. Сөембикәнең атта йөрүен, атны туктатып, иярдән җиңел, оста, матур итеп төшүен карап, Гәүһәр Шат бикә һич риясыз елмайды. Булат бәкнең күзләре соклану катыш бер үзгә ышкыннар белән яна иде. Ул да елмайган, авызы йырылган. Хак Гәүһәр Шат бикә чын күңелдән канәгать иде. Беренче күргәч тә ул Сөембикәне бик ошаткан иде. Бүген ошату сөюгә әверелде кебек. Бу гүзәллекне, бу камиллекне сөймәү мөмкин түгелдер. Гүзәллек, мәгърурлык сирәк галәмәт түгел. Бар ул гүзәл хатыннар. Әмма Сөембикәнең гүзәллеге үзгә, аның гүзәллегендә эчтәлек мәгънә бар шикелле. Шибәр генә түгел, зиһенле дә иде ул. Әнә шул зиһен гүзәллек өстенә бәреп чыгамы, әллә Сөембикә кешеләргә ошау серен беләме? Ханбикәгә бөтен нәрсә килешә. Ашауы да, кымыздан авыз итүе дә, сөальгә җавап бирүе дә ягымлы, төпле, әңгәмәдәшчене үзенә тарта. Гөләмә Сөембикәнең бәхетле икәнен күрде. Әнә ул, сизелер-сизелмәс елмая. Хәрәкәтләре салмак, алак-ялак каранмый. Әйләнә тирәне ул күбесенчә күңел күзе белән барлый, күзәтә иде. Аттан төшкәндә бәтшәләр килеп, берсе атның тизгенен тотты. Икенчесе Сөембикәгә кулын сузды. Сөембикә үсмер кулына таянып, җиңел генә җәяүләнде. Кияү белән кәләш аттан төшкәч, өсте каплаулы сандалиларга утырдылар. Тамашачылар, кунаклар хан белән ханбикәне аяк өсте алкышлады. Аппак атларны бәтшәләр тизгеннәреннән тотып алып китте. Шул чак Гәүһәр Шат бикә белән ханбикәнең карашы очрашты. Ике караш та мизгел эчендә аерылды. Әмма Гәүһәр Шат бикә Сөембикәнең күз карашын, күз алмасын, кирфекләрен, караштагы әз генә тарсыну, бәхет шаткылары белән янәшә кырыслык та барын шәйләп өлгерде. Сөембикә исә Гәүһәр Шат бикәнең карашындагы соклану шаткыларын күрсә дә, шул шаткы янындагы усаллык, мәкерне күңеленә йотты. Хан болындагы бәйрәмнең беренче көне көрәш карап узды. Батыр калган 3 егеткә олы бүләкләр бирделәр. Бөтен халыкны, кунак илчеләрне бихуш ясап, Сөембикә 3 баш батырга 3 бүләк тапшырды. Килен бүләге иде бу. Беренче батырга үз кулы белән күчерелгән Идегәй дастанын, икенчесенә үз кулы белән тукыган күз явын алырлык келәм, өченчесенә үз кулы белән чиккән, алтын ука белән каюлаган ябынча тиде. Батырлар һәр бүләкне мәйдан әйләнә халыкка күрсәтеп йөрде. Халык Сөембикәгә икенче кат гашыйк булды. Сөембикә дә бәхетле иде. Икенче көнне бәйрәм кыз куыш уены белән башланып китте. Уенның кызган чагында Сөембикә Җангали ханга нидер әйтте. Тегесе янәшәдә торучы аталыкка ишарә ясады. Аталык кемгәдер какты, ике бәтшә ике ак атны җитәкләп, хан белән ханбикә янына алып килде. Сөембикә җәһәт кенә ияргә менеп, аякларын өзәңгегә терәде дә атына шөңгерде. Алгысыган ат арт тояклары белән ширәм ушмаларын тамашачылар битенә сибеп, алга ыргылды. Мәйдан аны алкышлап, гүләп узатып калды. Кемдер: "Ай, ханбикә, ханбикә!" дип соклануын белдерә. Кемдер: "Ай, Җангали,
Бикәңне тизрәк куып җит, дип кияүне дәртләндерә иде. Хан атка атланып өлгергәнче, Сөембикә болын түренә, Идел якасына җиткән иде инде. Җангали ияргә утырыр-утырмас ат алга ыргылды. Хан шак кына егылып төшми калды. Ярсыган ат алга ымтынса да, хан тезгенне бушатмады. Сөембикә болын түреннән яр буйлап шабып, агачлар арасына кереп югалды. Бираздан Җангали хан да шул тарафка кереп китте. Куыш уйнаучылар мәйданга кайтып бетте. Кемдер кызын куып тоткан. Куып тота алмаган җегетне кызы камчылап мәйданга алып кайта. Халык шашардай булып үкерә, алкышлый, эше катканчы көлә. Сөембикә дә, аны куа киткән хан да озак күренмәде. Сөембикә урман юлы белән бераз баргач аңлады. Җангали хан аны куып җитә алмаячак иде. Бикә тезгенен тарта төште. Ат авызлыгын шәйнәп акырнайды. Шул чак куаклар артыннан Җангали шабып чыкты. Аны күргәч, Сөембикә атын икенче юлга чыгарып, кайтырга таба борылды. Аның артыннан ук Җангали дә урман авызына килеп чыкты. Сөембикә атын тагын тыйды. Җангали аны болын уртасында куып җитте дә, кочаклап, башындагы яулыгын тартып алды. Һай, халыкка рәхәт булды инде, кызык булды. Атналар, айлар буе сөйләрлек бер ярыш вакыйга иде бу. Бар да канәгать. Тик бу ярыштан берәү генә ризасыз калды. Сөембикә үзе. Иренең шулай җебеки булуына ашыныпмы, күрәләтә үзен алдап, халыкны алдап, җиңәсе урында җиңелергә мәҗбүр булганынамы? Ул йокы алдыннан аулак урын табып, күңеле бушаганчы бер җылады. Сөембикәнең Казан йортына килен булып төшкәч беренче җылавы, беренче күз яшьләре иде бу. Әмма соңгысы түгел иде. Туй уеннары азагында соңгы чабышлар булырга тиеш иде. Киштән озак җылаганын яшерер өчен Сөембикә иртән иртүк торып юынды, бизәнде дә Җангалигә сүз катты. Хан, диде, син бәйгедә катнашып, беренче килергә тиешсең. Җангали хан аңламады, зиһененә барып җиткәч гаҗәпсенеп, ни өчен? Нигә? Диде. Син хан гына түгел, ир атта. Син хәтәр яугир икәнеңне бөтен илгә күрсәтергә тиешсең. Хан әйтте. Өч бәйгедә җиңгән эшәр ат 9 була. 9 да баш биргесез айгырлар. Аларны узардай җылкы тумаган. Сөембикә әйтте. Туган, диде. Туган. Бар анды йөргә ат. Кайда? Диде хан. Бүген карышкыңны күтәреп, гавамга әйткел. Туйыбызны озайтыр өчен соңгы бәйгене 10 көнгә чигерәм диң. 10 көннән соң үзем дә бәйгедә катнашачагым диң. Мин беренчегә менә нәрсә әзерләдем. Сөембикә сандыгыннан чигелгән ябынча чыгарды. Ябынча гына түгел, мөгъҗиза иде ул. Юка туланы Һиндстан ефәге белән тышлаган, каюлары алтын ука белән чигелгән, бәйләмәсе саф алтын зынҗырдан үрелгән, төймәләренә инҗе мәрҗән береккән. Яка бауының ике башында ике алмаз тагылган ике быжралы бу ябынчага бәһә куярлык түгел иде. Ни гамсез Җангали хан да аны күргәч, авызын ачып, артына утырды. Үпкәсенә кайнар һава кергәндәй, тыны капланып торды. Сөембикә яна кабатлады. Бу ябынчаны бәйгедә узып, син алырга тиеш, диде. Ничек? Диде хан. Мине тыңласаң булыр, диде бикә. Бәйгене 10 көнгә күчер. Узышачак атны бөтен халык алдында җылкы көтүеннән үзең сайлап алырсың. Мин ат танымыйм, диде хан. Ат сайлаганда миңа бак. Ярамас булса, мин сул кулым белән маңгаемны сыпырырмын. Ярарлык ат булса, уңы булыр. Беренче килгәнгә биреләчәк мөгъҗиза ябынчасын күргәч, олылар да, халык та телсез калды. Булат бәк хатынына бакты. Гәүһәршат бикәнең күзе канәгать елмая иде. Бу зиннәтле ябынча аларга булачак. Аларның ал бирмәс чабышкые Зәррәтай җиңәчәк. Димәк, бәйге хәтәр булачак.
Ханның жылқы сайлаганын карар өчен далага бик күп асыл затлар чыкты. Бөтен мәйдан халкы диярлек җәйләүдә иде. Ат сайлау өчен араталар белән тыкрык ясап, жылкыларны берәм-берәм шул аралыктан уздырганда, Җангали хан аратаның бер ягында, Сөембикә аңа каршы якта тора иде. Тыкрык буйлатып беренче жылкылар шабып узганда, тамашачылар, жылкы осталары дәррәү кычкыра башладылар. Күкчуарны ал, җирән кашка узачак. Тегесен сайла, монысын ал, дип өйрәтүчеләрнең иге-чиге юк иде шул. Нәзик муенлы, кечкенә башлы, күкрәк кагып биеп узучы тайларга карап сокланмый мөмкин түгел иде. Халык гүли башлауга Җангали хан хатынына карый. Ләкин Сөембикә сул кулын маңгаеннан алмый да. Жылкы өйрө узып бетте дигәндә генә, ниһаять, Сөембикә сул кулын төшереп, уң кулындагы кулъяулык белән маңгаена кагылды. Бу вакытта ике арадан зур кырсаклы ябага тай узып бара иде. Җангали хан теләр-теләмәс: "Менә шушы!" дип кычкырды. Янәшәдә генә аратага атланып торучы жылкычылар хан күрсәткән тайның арт торыгына кызган тимер басып тамга салдылар. Халык исә араталарга ябырылып, яңа гына тамгаланган ябагага карап, аптырашта калды. Хан шаяртамсың әллә? Күпләр шаркылдап көлүен тыяр өчен ушы белән авызын каплап читкә борылды. Олы бәкләр сабыр гына елмайды. Ханга бәкләргә ераграк торганнар пырых-пырых көләргә тотынды. Халык таралгач, Ханбикә: "Бүген үк, хәзер үк көймәгә төялеп, капкорсакны алып, Ослан ягына, Идел ар ягына китәчәкбез", диде. Сөембикә барысын да алдан ук әзерләткән булып чыкты. Ар якка чыккач, ханга да, Ханбикәгә дә, ахирәтләр белән җансакчылар, бавырчылар, жылкычыларга да аерым-аерым тирмәләр корып, хәйран гына зур бер авыл хасыл иттеләр. Сөембикәне танырлык түгел иде. Ул Ханбикә киемнәрен салып, җайдакчы кызлар киеме киде. Җангалине дә җайдакча киендерделәр. Сөембикә 5-6 куй суярга кушты. Яңа туналган тиреләрнең чи ягын эчтә калдырып, капкорсакка тун тектерде. Шул тунны ябага атка кигезеп бәйләп куйгач, Сөембикә ат сыртына сикереп менде дә, камчылап, үкчәләре белән корсагына тибә-тибә, Ослан тауына үргә каршы чаптырып менеп китте. Берничә тапкыр ул атны бер аска, бер үргә куып, мышнатып, күбеккә батырып ташлады. Бераз хәл алгач, атка Нәргәтай, аннан Сауфия, аннан соң Җангали хан менеп куалады. Атның танау тишекләре кып-кызыл итенә чаклы ачылып киерелде. Авызыннан сыек күбек ага, күзләрен кан баскан. Ул тормышының кинәт үзгәрүен аңлап бетерми, аптырый сыман иде. Кич җиткәч, сарык тунын салдырып, капкорсакны далага җибәрделәр. Шулай көн сайын капкорсакны үргә кудылар. Ат көннән-көн азрак тирли, үргә җиңелрәк менә. Танау тишекләре тарая бара. Күзендә дә шашкынлык кими, корсагы күзгә күренеп кими иде. 9нчы көнне капкорсак танымаслык булып җиңеләйде. Ул нечкә торыклы, тыгыз тәнле, җитез бер чабышкыга охшап калды. Тигез юлдан чапканда капкорсак җайдакны сизми дә кебек. Бавырчылар да, жылкычылар да ачык сизде. Капкорсакны сайлап хан ялгышмаган икән. Халык арасында Җангали хан жылкы малын осталардан да яхшырак таный белә икән дигән хәбәр таралып, ханның абруе кинәт үсеп китте. Булат бәк белән Гәүһәршат бикәнең генә ханга булган карашы үзгәрмәде. Жылкыны хан түгел, Ханбикә сайлаганлыгын алар сизенгән иде. Соңгы бәйге башланыр алдыннан дөнья шаулы иде инде. Капкорсакка бармак төртеп берәү дә ыржаеп көлми, халык мөгъҗиза көтә иде. Алгы ярышларда беренчегә чыккан байгирләрдә пошаманда, аларга көндәш арткан лабаса. Хан шатыры янындагы кылгага бүләк ябынчасы эленгән. Беренче килгән ат хуҗасына нәселле 8 айгыр, бер дия биреләчәк. Булары язылмаган кагыйдә буенча шулай тиеш. Шуның өстенә Сөембикә чиккән ябынча да аңа насыйп булачак. Бу байлык
хан хәзинәсендәгедән дә күбрәктер валлаһи. 10 көн буена хәтәр ярыш көтеп, кешеләр дә, атлар да ярсы бетте. Хәзер бушаныш, нәтиҗә кирәк. Шул булмаса, киренке сеңерләр өзелер, түземсез йөрәкләр шартлап ярылыр сыман. Узышачак атларның түземсезлеге халыкка күчкәнме, халыкның бәйге көтеп ярсыган йөрәкләрендәге дулкын атларга күчкәнме, барча җан иясе тынгысыз алгысау халәтендә иде. Менә капкорсакка атланган Җангали хан мәйданга чыкты. Атның 4 бәкәленә дә кырыч силә куйганнармыни. Адымы сикәлтәле, әйтерсеңлә, ниндидер бер билгесез көч аның аякларын өскә этеп җибәрә. Уң торгы өстендәге тамга булмаса, атны алыштырганнар капкорсак ябага урынына дөнья бәһәсе торган башка чабышкы куйганнар дип әйтергә булыр иде. Әмма җылкычлар шаһитлар бик яхшы белә. Бу хан үзе сайлаган ябага тай иде. Ат бәйгесендә хәрәмләш булмасын өчен һәр борылмага, һәр юл кырына бактаннар куелды. Җангалигә 40 әйткәне булса да, Сөембикә бәйге башланыр алдыннан тагын кабатлады. Ярты юлгача тизгенеңне тартыбрак тот, диде. Кайтыр юлга борылгач җибәр, тизгенеңне ияргә бәйлә дә ябыш, егылма гына. Калганын малкай үзе белер. Атларны тигезләп куеп, уенбаш «Һәйдә!» дип хәбәр салуга, чабышкылар җир селкетеп алга ыргылдылар. Капкорсак та бераз соңгарак калып, җан көче белән томырылды. Ләкин Җангали хан тизгенне тарта төште. Ат арттарак калды. Ахыр чиктә барыбер Сөембикә уйлаганча булды. Капкорсак өстендә Җангали беренче килде. Дөнья хайран-вайран шаулады. Җиңүче хөрмәтенә быргылар да уйналды, кубыз сырнай да чалынды. Җангали ханга 8 җылкы, бер дия бүләк иттеләр. Сөембикә бавын шишеп, баганадан бүләк ябынчаны төшерде дә, үз кулы белән Җангали ханның иңенә салды. Бу төнне 3 кешенең күзенә йокы кермәде. Гәүһәр Шатбикә, Булат бәк вә аларның угылы Татлыбай Мирза керфекләрен дә йоммадылар. Ничәмә бәйгедә баш бирмәгән Татлыбай бу юлы икенче килде. Затлы ябынча да, 8 ат белән бер дия дә аңа тәтемәде. Булат бәк ширин өчендә угылының җиңелүе олы кайгы иде. Әмма Сөембикәгә күңеле төшү бу кайгыны кысырыклап чыгарган иде инде. Булат бәк татлы хыял эчендә йөзә иде. Гәүһәр Шатбикәнең үз уйлары: бу гүзәл ханбикә гүзәл генә түгел, акыллы да, сер бирмәс тешләк тә икән әле. Шул җибеки шәйх әүлиярның төксез бәтшәсен үзенә тиң ясамак тели. Янәсе, ул шын ир хатыны. Димәк, Сөембикә Казан эшләрен үз кулына алырга ниятли. Йоклый алмаган кешеләрнең 4нчесе ихтимал Сөембикә үзе булгандыр. Ул үз теләгенә иреште, сайлаган ат хыянат итмәде. Җангали хан да иярдән төшеп калмады шөкер. Гомере буе чиккән ябынча да ятка китмәде. Беренче кичне үк аппак атау йортта, төн уздырганда, Нәргәтай белән София кабулда ишеткәнчә, китап дәфтәрдән укыганнарынча, җиңги әбиләр өйрәткәнчә, Сөембикәне кияү каршыларга әзерләделәр. Башта эссе мунчада тирләттеләр, кат-кат шабып тәнен кызарттылар. Тәненең һәр күзәнәген уып әүвәл сыпырып чыктылар. Сабын белән юып, соңра кыл бияләй белән баштан аяк сыдырдылар. Аннан соң ялан кул белән сыйпап карадылар. Сөембикәнең тәне шыгырдап тавыш биргәч кенә, тирләүдән тамам туктагач кына коендырып, шәй бүлмәсенә алып чыктылар. Шәй ичеп тирләгәч, янә мунчада талык су белән коендырып, йокларга яткыздылар. Йокыдан торганда аның тәне кып-коры иде. Шуннан соң тәфсилләп җофар майы сиптеләр, шәшен үреп, 18 тулым ясадылар. Алка сырга беләзекләрен кигезеп, шәш бауларындагы инҗе мәрҗәннәрен тактылар.
Аннан Кытай ефәгенә урап, атау йортка Зуфаф тирмәсенә алып керделәр. Һәр эш җиренә җиткезелеп, хан кияүне генә көтәсе калды. Картлар яткач, ай калыккач, нөкәрләре белән кияү хан Зуфаф тирмәсенә килергә тиеш иде. Ләкин ни сәбәптер ул күренмәде. Моңарчы кияү кеше никахка чаклы ук атау йорт тирәсендә бөтерелә торган иде. Бүләкләр биреп, бикәчне караучыларны майлап-җайлап атауга узалар иде. Җангали хан исә кыз куйнына керәсе төнне дә әллә кайда йөри. Бик соң килде кияү. Таң атар атмаста гына китерделәр аны. Ишек бавы тотучы җиңгәшәйләргә, Нәргәтайга да, Софиягә дә ишек хакын кияү үзе бирерлек түгел иде. Нөкәрләр акча чәчкән булдылар да китеп тә бардылар. Атау йортта кияү белән кәләш кенә калды. Кияү әллә арыган, әллә сәрхүш иде, күзен ашар-ачмастан Сөембикәне кочаклагандай итте дә, нидер мыгырданып, йоклап та китте. Җыламады Сөембикә. Башыннан бик авыр уйлар кичсә дә, җыламады. Аллаһ Тәгалә аңа ир насыйп итмәгән икән. Абзасы Шаһ Гали кебек бусы да күсә, хонса бер бәндә булып чыкты ахрысы. Ләкин сырны ятларга сиздермәскә кирәк иде. Сөембикә үзен белә башлаганнан бирле иреннән зарланган киленнәрне җене сөймәс булды. Ирен бер хурлаган, үзен 1000 хурлар. Андый сыр тотмас хатыннар үзләре дә сизмәенчә көнчел хатыннарга да, ире яман хатыннарга да сөенеч ташый. Көнчелләр аларның яратышмаганнары өчен сөенә, иреннән уңмаганнар, без генә бәхетсез түгел икән әле, дип шатлана. Өлешеңә тигән көмешең, башыңа төшкәч, ир итеп тор, зарланма. Иртүк Казан җиңгиләре белән Җангали хан ягындагы хатыннар атауга атылып керәчәкләр дә урын җирне җыя башлаячаклар. Ястык мендәр асларына мул итеп акча, затлы бүләкләр салырга кирәк. Сөембикәнең кул сандыгы атау йортта түгел иде. Ул Җангалине тиз генә чишендереп, кошагыннан акча алып мендәр асларына, ястыкка, юрган өстенә сипте. Монысы булды, рәнҗемәсләр. Зуфаф хакын кем бирер? Кияү ягыннан хатыннар киленнең инсафлыгын тикшерергә керәчәк лабаса. Сөембикәнең гөнаһсыз икәнлеге турында уйламаслар. Энеләренең җибегәнлеге башларына да килмәс. Киленнән гаеп эзләрләр. Түшәк җәймәсенең Зуфаф төненнән соң да аппак калганын күреп, дөнья шаулатачаклар. Гәүһәршат бикә һичшиксез җәймәнең ак булуын көтәдер. Җәйләү уяна башлады. Хатыннар бия сава, хайваннар белән юри кычкырып сөйләшкән булалар. Янәсе, килен белән кияү озак йоклый. Сөембикә Җангалине уятып карады. Хан уянмады. Хәер, уянса да ул нишләр иде икән дә, нинди киңәш бирер иде икән? Аллаһ Тәгалә ярдәм итте, шөкер. Сөембикә ян пәкесе белән күкрәгенә чәнчеп алды. Кайнар кан бәреп чыкты. Җангали гәүдәсен бераз читкәрәк тәгәрәтеп, канын җәймәгә тамызды. Аннары ишек катында җиз төпсә белән җиз кумган тора иде. Күкрәгендәге ярасын, битен, кулын юып, Җангали янына барып ятты. Бираздан хатыннарның җыр әйткәне ишетелде. Ишек бавы 100 алтын, безнең килен 1000 алтын. Кияүкәй ханкай, хан бикәшкәй, аш ишегең, дип кычкырдылар тыштан. Аш ишегең, без керәйек, урыныгызны без җыйнайык. Сөембикә дәшмәде. Каты йоклыйлар, бахыркайлар, диде берсе. Нәүрүз әйтә киләбез, Зуфаф киче сум алтын, диде икенчесе. Тыштагыларның барысы да көлә, шатлана иде. Сөембикә яңа гына уянгандай киерелгән, сузылган булды да, җиңгиләр, сезме? Диде. Без идек. Без 12 кыз идек. Ашыңнар атау ишеген. Кереңнәр, кер җиңгиләр, диде килен. Хатыннар ургылып атауга керде. Кайсысы мендәрләргә барып тотынды, кайсысы ястыкка, кемдер Җангали ханны түшәктән тәгәрәтеп, өстенә юрган ташлап җәймәне алды.
Алтын көмеш тәңкәләрне матур төпсә кәсәләргә салып, Аллаһ әкбәр, Субханалла, Машалла дейшеп, алсу туплы җәймәне кадерләп төреп, җиңгиләр юкта булдылар. Атау тирмә бушап, тынып калды. Җангали хан ничек тәгәрәткән булсалар, шул урында келәмдә йоклап ята иде. Сөембикә бер иренә, бер ишеккә карап аптырап торды да, кинәт, үксеп, мендәрләр өстенә капланды. Җангали ханның җегетлек даны, Сөембикәнең кызлык шөһрәте бер тында җәйләүгә җәелде. Аннан Казанга таралды. Атна эчендә кәрванчылар аша күрше-тирә илләргә дә барып иреште. Бөтен Нугай йорты өчен, бигрәк тә Казанлылар өчен, аерата Касыйм хан кирмәне өчен, ягъни Җангали хан якыннары өчен сөенеч иде бу. Әмма ышлы күз Гәүһәршад бикә игътибарыннан бер нәрсәне дә яшереп булмый иде шул. Сөембикәнең кияүгә чыгарга теләмәгәне дә, кызлар явы оештырып, барымта ясаулары да, Һиндстан, Кабулга сәяхәт кылганы да, Сибирия ханыннан килгән кода яучыларны оятка калдырып, кире буруы да, ул яучы ябагай чәчкән гайбәт тә әдәм әйтеп, әдәм ышанмаслык хәлдә күпертелеп, Казанга Булат бәк Ширин белән Гәүһәршад бикәгә дә килеп ирешкән иде инде. Имеш, Сөем тутайның 18-гә җитеп тә утырып калуына сәбәпләр берничә икән. Сөем тутай ирдәүкә икән имеш. Аңа җегет тә ирдә хаҗәт түгел икән. Имештер, ерак сәфәрләрдә йөргәндә ул хәрәмиләргә эләгеп, озак кына хәрәмиләр башлыгының хәрәм хатыны булып торган икән. Имеш, теге сүз дә, бусы да хак түгел ди. Яшерен мәхәббәт булган икән дә, шул җегет яуда һәлак булып, Сөем тутай никахсыз килеш тол хатын булып калган икән ди. Ул гайбәтләр Сөембикәнең үзен күрүгә үк шәшелде дә бетте. Бу хатынга гайбәт пычрак, бөһтан ябышмый, кыйыла да төшә икән. Гайбәт авызлар үзләреннән үзләре ябылды, томаланды. Булат бәк кенә яман сүзләрне кабатлаудан туктамады. Кара син, атай гынам, диде Булат бәк көннәрдән бер көнне чираттагы гайбәттән соң. Әллә кайларда сиберлеп йөргән димәссең. Шул сәрхуш күсә Җангалигәме шул хәрәми калдыгы. Булат бәкнең хәзинә дип әйтә язганын, соңрак хәрәми сүзе белән кытылып калганын бикә бик тиз аңлады. Ләкин һич ни әйтмәде. Әмма былай уйлап куйды ки, Сөембикәне төшләреңдә күрәсең син, карт кашыр. Сөембикәне сөясең килә синең. Кулдан кулга йөреп себерелгән булса да, яламаган җирен калдырмас идең дә. Бикә синең өчен ерак йолдыз шул. Сөембикә әле саф кыз, мукыт үгез. Булат бәк. Ә кем бәхетенә эләгер ул хәзинә? Билгесез. Әгәр дә бу дивана тастаракай Булат хакыйкатьне сизсә, һич шиксез теләсә нинди яман юл белән булса да, бу эшкә алыначак. Җангали ханны буып булса да ул Сөембикәне үзенә алачак. Гәүһәршад бикә янә иренә бакты да үз алдына әйтте. Юк. Бу карт кашыр астан эш йөртү остасы булса да, бер ялгызы гына бу эшне майтара алмас. Дала кызы ирләр авызлыклый алмаган айгырларны буйсындырган Сөембикә бу шома бәккә җене белән каршы торачак. Барыбер бирешмәячәк. Туйлар узып, туй күлмәген салып өлгермәс борын, Сөембикә җиң сызганып эшкә кереште. Сарай агалары ханбикәгә хан сарайдагы иң яхшы бүлмәләрне тәкъдим иткәннәр иде, әмма Сөембикә анда калырга теләмәде. Ул ире Җангали ханга үзе өчен айрым йорт салырга кушты. Йорт өчен урынны да үзе сайлады. Мунча күле буенда хан күчә белән Мунча урамы кисешкән төштә булачак иде аның йорты. Бакчасы Мунча күленә барып тоташачак. Җангали хан да түшәкче бидә моңа каршы килә алмады. Чөнки Сөембикә теләген сабыр гына, әмма икеләнергә урын калдырмаслык итеп әйтте. Аның хан сарайдан читтә, хәтта төп калгадан тышта яшәргә теләвен төрлечә юрадылар. Сарай бикләре дә бу хакта сүз кузгатып караган иде. Сөембикә кыска һәм үтәрлек итеп: "Ханның гызыры шул", гына диде. Ә хан үз нәүбәтендә Сөембикә өйрәткәнчә: "Хан сарай ул хан өчен, гәүрәтләр өчен түгел", дигән булды. "Минем әле тагын 3 тапкыр өйләнәсем бар.
Һәр мөмин мөселман һәр хәләле өчен айрым йорт салдырып кергезергә бурычлы, диде. Җавап кискен вә төгәл иде. Җангали хан авызыннан бу сүзләрне ишеткәч, Гәүһәршад бикәнең Сөембикәгә булган соклануы тагын да арта төште. Машалла, Сөембикә. Әфәрин, Сөембикә. Син чын хан бикә булып дөньяга килгәнсең, дип фикер йөртте ул. Сөембикә өчен 2 йорт салдылар. Төп нигез таштан корылды. Кып-кызыл янган кирпечтән кабулдагы падишах сарайының күчермәсе иде бу бина. Икенче йорт шаңгырдап торган нараттан салынды. Йорт эшләренә, бакча мәшәкатьләренә Сөембикә турыдан-туры үзе рәхбәрлек кылды. Кай җиргә арык ясап су агызырга, кай урынга су атып торучы көпшәләр куярга, кайда җимеш агачлары, кайда чәчәк түтәлләре казырга, кайсы урында ям-яшел чирәм генә калдырырга, кайчан тавис, тутый, сайрар кошлар җибәрергә икәнен телдән әйтеп кенә түгел, мөхәндисләргә сызып, сүрәтләр ясатып, йортларны, бакчаны шул сүрәт сызымнарга төгәл туры китереп төзеттерде. Казан йортына Нугайдан да, Хаҗи Тарханнан да, Себер вә Кырымнан да хан бикә килен булып төшкәннәр бик күп булды. Әммә дә булай матур йортлар салдырып, шундый да гүзәл истирахат бакчасы корган бикә моңарчы булмады. Казан ханы ихатасында туып та, Казанның иң мәшһүр, бай нәселе шириннарның Булат бәгенә кияүгә чыгып та, Казан шәһәрен матурлау, гүзәл бакча үстерү, матур биналар салдыру Гәүһәршад бикәнең башына да килмәде. Сөембикә майтарган эшләрне күргәч, Гәүһәршад бикә кара катыш 2 хис уртасында калды. Гүзәллекне күреп ул башта сөенде. Хан бикәне мактады. Хәтта бер мәҗлестә ул Сөембикәнең фәгалиятен хуплап алкыш күтәрде. Әмма Гәүһәршад бикәнең күңеленә бер фикер корты киреп уялады. Ни өчен соң ул Гәүһәршад бикә, тамырларында Шыңгыз каны ага торган Улуг Мөхәммәд ханның турыны була торып, Ибраһим ханның кызы була торып, Мөхәммәд Әмин ханның сеңлесе була торып, үз ватанында, үз Казанында шундыйында матур бакча ясамады. Ә менә дала кызы, жылкы дия өстеннән төшмәгән Кыргый Мирза кызы Сөембикә шушы эшләрне бик оста башкарып ташлады. Сөембикәгә алкыш күтәргәндә Гәүһәршад бикәнең елмаюында көнчелек кортының шәүләсе дә бар иде. Тормыш кырып җибәргәч, Сөембикә янә дә гүзәл бакча төзергә алынды. Урта Кабан күле буенда моңарчы дөньяда күренмәгән бер бакча шау-чәчәккә күмелеп, сайрар кошларның тавышына чумып утырырга тиеш иде. Сөембикәнең гомер хыялы булган Иранбахка үз күзләре белән күргән дөнья җәннәте Баги Вафага тиң булырга тиеш иде ул истирахат бакчасы. Ватан агачлары белән бергә анда Һиндстан, Кытай, Мауараннәһрдән кайтарткан җимеш агачлары да үсәргә тиеш иде. Сөембах дип аталачак бу бакча хан өчен, бәкләр, кунаклар өчен генә түгел, теләгән һәр кеше кирип хәл алырлык, кош сайравын тыңлап хозурланырлык, иркен вә зур мәйданлы булачак иде. Сөембах эшләре бер занга төшкәч, хан сарай китапханәсенә тотынды. Таякның авыр башы Диванби Ибраһим бахшыга төште. Җангали хан аша Сөембикә аңа катгыян әйттерде ки, ни өчен китапханәдә тәртип юк. Илһам хан заманнарындагы ярлыкларының төптәгеләре, ясак салым вә тарханлыкка багышланган кәгазьләрнең юкка чыгуы, кайсын тышкан күсе тураган, кайсысына еллар буе яңгыр үтеп торган, исән калганнарның да озакламый чиреп туфрак булачагына, хәтта якын тарих Мөхәммәд Әмин ханның үз кулы белән язган китапларын таба алмаслык хәлдә булгатылган булуы, борынгы ел язмаларының айрым киштәләрдә сакланмавы турында сөйләшү өчен Җангали хан махсус дивани мәҗлес җинатты. Булат бәк авызы илә Гәүһәршад сөйләгән кеби, Булат бәк кулы белән Гәүһәршад бикә җәзалаган кеби, Сөембикәнең Җангали хан кулы илә эш йөрткәнен барысы да белә иде. Дивани мәҗлесләрдә һәр ике яктан ирләр, мөхтәбәр бәкләр сөйләшсә бәхәсләшсәләр дә, асылда бу бәхәс Сөембикә белән Гәүһәршад бикәнең астыртын көрәшүенә кайтып кала иде. Нигә шул кадәр чыгым? Диде Булат бәк. Сөембахка күпме көч китте.
Кагазхана өчен тагын күпме түгеләчәк? Ширин бәк кыюсыз әйтте бу сүзләрне. Каршы якны капшап карау өчен генә әйтте. Каршы якта әлбәттә сүзсез калмады. Байтак бәкләр китапханәнең ташландык хәлдә икәнлеге хакында ачынып сөйләделәр. Тарих шәри, шөһрәтле адәмнәрнең изе шәри диделәр. Дивани мәҗлес карар кылды. Хансарай китапханәсен тәртипкә салу, бозыла башлаган кәгазьләрне күчереп язу, борынгы китапларны киштәләп, шүрлекләп рәткә китерү эшенә хаттатлар, бакшылар белән бергә бәтшәләр, үсмер уланнар, шәкертләрне дә җәлеп итәргә диелде. Китап саклагыч яңа бина салырга акча тупланачак әйтелде. Бу эшләрнең башкарылышын Сөембикә үзе тикшереп торырга, гаеплеләрне үзе хөкемгә тартырга тиешлеге фәрманга кертелде. Фәрман язылды. Әмма Булатбәк янә әйтте. «Кайян алабыз соң ул кадәр акчаны?» диде. Бәкләр дәшмәде. Булатбәк хаклы иде. Китапханә өчен җан атучылар да, истирахат бакчасын хуплаучылар да сүзсез калды. «Хәзинә амбары буш», диде Булатбәк. «Соңгы сугышта таланганлыгы үзегезгә мәгълүм. Мәскәү бөтен салымны алып бара. Ә без монда яңа китапханә, Сөембах дип лаф урабыз». Җангали ханның бу сорауга җавабы әзер түгел иде. Бу мәсьәлә, ягъни китапханә вә Сөембах чыгымнары өчен акча мал каян табарга дигән сорау икенче мәҗлескә күчерелде. Мәҗлестән соң Җангали хан туп-туры Сөембикә йортына китте. Ханбикә аны зарыгып көтә иде. Хан ишектән керүгә ул: «Я, ханҗан, ни кылдың?» диде. Җангали хан эшне аңлатып биргәч, бикә сикереп торды. «Карт төлке Булатбәк Гәүһәршат бикәсенең сүзен сөрә», диде. «Нигә әйтмәдең, хан? Казнада хан өлеше дә бар. Ул Кабихҗан Булатбәк Ширин казнаны урыска сатып, ширеп байды да хәзер ни лаф ура? Ул карт күсенең үзеннән алырга кирәк ул акчаны». Бикә бераздан тынычланды. Соңра сабый инесенә дәшкәндәй, Җангали ханга йомшак кына әйтте. «Ханҗан», диде. «Сарай казнасыннан хан өлешен алам диң. Сөембикә үз казнасыннан бәйге җылкыларын, дөнья бәһәсе йөргүләрен саташак диң. Атасы Юсуф әмирдән, абзалары Юнус мирза белән Гали мирзалардан тукымлы җылкы китертәчәк диң. Вә соңгысы, һәр бәкнең, һәр даруга бәкнең, һәр үзбаш мирзаның үз милкеннән 3 микъдарда гына булса да өлеш чыгаруларын Ханбикә ялварып сорый диң». Икенче мәҗлестә бу тәкъдимне бик теләп хупладылар. Ни гаҗәп, Булатбәк Ширин үз милкеннән 3 микъдар гына түгел, 5 өлеш чыгарачагын игълан итте. Сөембикә бәхетле иде, яртылаш бәхетле иде. Үзенең бәхетсезлеген, ирдән уңмаганлыгын кеше күзеннән яшерер өчен шулай эшли ул. Сөембикәнең нәкъ шундый холыклы икәнен Гәүһәршат бикә астан гына күзәтеп йөрде. Вакыт уза торгач, Сөембикә бу язмышына ияләнеп өлгерде. Чыннан да, ул яртылаш кына бәхетле булса да, бәхетле иде шикелле. Дөресрәге, максатлы иде ул. Бөтен кайнар дәртен ул китапханә белән Сөембахка багышлады. Ханның килешүчән булуы, Сөембикә сүзеннән чыкмавы ил өчен бик тә кулай иде. Хан исеменнән Казан йорты тәхет өчен күп эшләр майтара алачагына сөенә иде ул. Шулай ел үтте, янә җәй җитте. Туйдан соң 9 ай узар-узмастан Ханбикәдә үзгәреш юк. Ул кысыр икән. Юк, ханда икән гаеп. Җангали ханның баласы булмый икән дип сөйли башладылар. Эшнең асылын исә 2-3 кеше генә. Хуҗамәт аталык, Гәүһәршат бикә һәм Сөембикә үзе белә иде. Көннәрдән бер көнне Сөембикә ханны җайдак йөрешкә Идел аръягына чыгарга күндерде. Үзе белән бер генә ят кеше дә алдырмады. «Курыкма», диде бикә иренә. «Тәхетеңне урламаслар. Тәхеттә зак утырган түрәнең күте җәйлә икән. Син шуны беләсеңме, ханҗаным? Артык җәйлеп, йомшакка ияләнеп китмәсен өчен, ияргә менәргә, каты күнгә утырырга лазым, ханкай җанкай.
Сақшыларыңны да қалдыр. Мине мәнә ике ахиретім Нәргатай белән Сөмбөлтай үзләре унар сақшыга торалар. Билләһи. Бер читтәрәк шуны гына көтеп торгандай, Нәргатай белән Сөмбөлтай тизгеннәрен бушаттылар да, «Һәйдә, малкай!» дип кычкыра-кычкыра дала түренә чабып киттеләр. Берәр ук шамасы ара киткәч, кызларның икесе бер юлы җен кебек ыргып шабучы ат сыртына аягүрә турып басты. Аннары егылып төштеләр дигәндә генә ияр җәясенә тотынып, ат корсак астына керделәр дә, иярнең икенче ягына үрмәләп, янә атларына менеп атландылар. Ул да булмады, атлар ажгырып шабып, туп-туры хан белән ханбикәгә килә башлады. Атлар менә-менә Җангали белән ханбикәне таптап узар кебек туры килә, өскә килә. Хан Сөембикәгә бакты. Бикәнең йөзендә курку урынына соклану елмаю күргәч, ирексездән аңа сыена төште. Ул арада ике хезмәтче ике сөңге тотып атлар белән ике арага йөгереп чыкты да, сөңгеләрне ташлап читкә тайпылды. Сөңгеләр турына җитәрәк, кызлар бер куллары белән ияргә тотынып, икенчесе белән җирдә яткан сөңгеләрне эләктереп алдылар һәм турайып барган шәпкә карашкыга томырдылар. Ике карашкы да күкрәкләренә ике сөңге алып, авып калды. Атлар инде якында гына иде. Җангали читкә тартылды. Сөембикә баскан урынында төс калды. Сөмбөлтай килеп җитәргә бер-ике адым ара калдырып, атын шып туктатты да җиргә сикереп төште. Нәргатай арттарак калган иде. Ул хан белән бикә яныннан уктай атылып узганда, ияреннән очып чыкты да янга сикерде. Нәргатай башта аякка төште, егылып, ике кулын җиргә каты терәп, башы аркылы тәкмәрләп китте. 5-6 тапкыр тәгәрәгәннән соң янә аягына басты. Бераз йөгереп барды да туктап калды. «Мең яшә!» дип кычкырды Сөембикә. Җангали хан агарынган иде, хәлсез иде. Ул әллә куркуыннан, әллә Нәргатайның исән калуына ишарә итеп, бер туктаусыз «Әстәгъфирулла, субханалла, мәшалла» дип кабатлаудан туктый алмый иде. Ни өчен аны якыннарыннан айырып, үзен генә сәхрәгә алып чыкканнарын Җангали хан аңламый иде әле. Шаян тик тормас хатыны Сөембикә аны ат тамашасы күрсәтергә, тирмә күләгәсенә ятып кымыз эчәргә чакырды дип уйлый иде хан. Шуннан да ат тамашасыннан соң Сөембикә аны үз тирмәсенә чакырды. Дала уртасындагы ялгыз тирмәгә ахирәтләр дә, кыллар да, сакчылар да 100 адым арадан якынайырга тиеш түгел иде. Тирмә салкынына кереп бераз кымыз эчкәч, аннан соң куып тотамлы уйнагач, Сөембикә тирмәдән чыгып, әйләнә тирәне караштыргалап керде. Берәрсе якын тормыймы янәсе? Ул кинәт җитдиләнде һәм йомшак, үгетле тавыш илә иренә дәште. «Ханкай, җанкай», диде. «Син беләсең, Казанның казнасында хәзинә юк». «Ни өчен Казанның казнасында хәзинә юк? Әйт, хан. Ни өчен гөл бакча корырга, матур йортлар бина кылырга мая юк? Әйт». Истирахат урынына казна малы турында сөйләшү башлангач, Җангали ханның сөмсере коелды. Җитмәсә, хатыны кыса. «Әйт, вәссәлам», җавап таләп итә. Җангали хан аклангандай сүз башлады. «Соң, Булат бәк Шерин әйтте бит инде. Әүвәлге яуда урыслар ганимәт алып китте», диде. «Элекке яу беләсеңме кайчан булды?» «Аждаһа җылан йылында». «Хәзер нинди ел, ханкай?» «Бишин елы, ягъни Мәймүн елы». «Шул дәвер эчендә казнага күпме мал туплап була иде? Кая ул маллар? Кая ул хәзинә? Син хан булганга да 2 ел узды бит. Кая китә хараж малы? Кая китә калан җыемы? Кайда ул хәзинә? Кайда кичү шатлардан алынган тамашнә салымы? Морҗа башыннан җыелган мая кайда? Җылкы башыннан, куй башыннан алынган ясакны кая куйдың, хан? Кая куйдырдың, хан? 9 үгездән 1 үгез, 9 җылкыдан 1 җылкы, 10 куйдан 1 куй. Сана? Базарда торганнардан 3 өлеш сәүдә керемен куш. Кайда ул дәүләт байлыгы?
Ел сайын 300 меңләп жылқы, шул ук санда сыер малы, кызыл мал җыйналган. Шуларның яртысы карак бәкләр казнасына хәзинә булып урнашкан. Калганы Мәскәүгә озатылган. Җәйли җыйган маяны урыс җыя, урыстан калганын үзебезнең ата күселәр аша бетерә. Җангали хан кымырҗып әйтә куйды. Хан сарайда да, казна Пулатта да күселәр юк. Сөембикә ашынып көлде. Һай Аллам Ходай кайымла. Мин амбар күселәрен әйтмим ханым, тирәңдәге күселәрне әйтәм. Булат бәк, буйырган Сәйид кебек күселәрне әйтәм. Ханнар килә дә китә, шул сарай күселәре кала. Казна тагын бушый. Сине 3 яклап талыйлар ханкаем җанкаем. Мәскәү, Казанның кан тамырына кадалган талпаннарның иң кымсызы, иң улысы. Касыйм хан кирмәндә Казан имшәгенә асылынган имгәк. Шуннан соң бишара Казан ничек мантысын? Бу сөйләшү ханга бик авыр тәэсир итте. Рәхәт иделек. Касыйм хан кирмәнендә шакта ул һичбер мондый эшләргә тыкшынмый иде. Бәкләр мирзалар Мәскәү байырлары белән үзара сөйләшеп кәгазь яза иде дә, Җангали ястыкта шактамы, балыкта шактамы килеп кул куйдырталар, мөһер суктыралар иде дә, кабат борчушып булмый иде. Василий Казан тәхетенә куябыз дигәч тә, ул шатланып риза булды. Казан тәхетендә утыруы да шулай ук мәшәкатьсез булыр диделәр аңа. Ә монда алай бик рәхәт түгел икән шул. Кемдер аның астыннан тәхетне тартып алырга уйлый, кемдер аны куарга йөри кебек. Ниндидер күселәр казнаны талый, аның үз өлешен урлый икән. Сөембикәгә өйләнгәч эшләр тагын да читенләште. Корылтайда, дивани мәҗлесләрдә аны бер төрле бәкләр бу якка кайра, икенчеләре теге якка аударырга маташа. Өйгә кайткач, Сөембикә үзенчә тирги. Гомере буе Мәскәү сүзеннән чыкмаска ул теле белән дә, шартнамә белән дә ант бирде. Бишара хан күз яше белән җылый-җылый хатынына шулар хакында сөйләде. Хәзер мин ни кылайым инде, диде хан. Сине тыңласам син дөрес, алар әйтсә алар хаклы. Сөембикә иң мөһим сүзне әйтергә вакыт җиткәнлеген сизде һәм ханкай, җанкай Гали, диде. Син мине сөясеңме? Син мине сөяр булсаң сөям, диде хан. Сөембикә көлеп җибәрде. Сабый да сабый. Ике тәхет биләгән хан да сабый. Мине тыңласаң, диде бикә, мин сине сөйгәннән дә ныграк сөячәкмен. Син Мәскәүдән айрыл. Василий белән Булаттан куркам, диде хан. Миннән курыкмыйсыңмы ни? Диде бикә. Куркам, диде хан. Син әллә нинди. Бер баксам син анам, бер баксам апам, бер баксам җен кебек усал пәри син. Дөрес әйтәсең, дип уйлады бикәш. Мин сиңа ана да, апа да, усал казый да, тик хатын гына түгел. Ханкай, җанкай, диде ханбикә. Син яхшы хан булып яшәр идеңме? Җангалигә җан кирде. Ул хыялы елмаеп, ничек кенә әле, диде. Мин чиккән ябынчаны иңеңә салып, яхшы айгырга менеп, ян кырыңа йөргә атка атланган мәгърүрә ханбикәңне куеп, бәйрәмнәрдә, базар көннәрендә, илчеләр кунаклар алдында Казан мәмләкәтенең бөек падишаһы Шәйх Әүлияр углы Җангали хан булып йөрер өчен казнаны баетырга кирәк. Башка илләргә яу шапмаенча, үз илеңә яу чакырмаенча яшәрлек куәтең булса, синең бөтен нәрсәң җитеш булыр, хан. Мин сиңа тугры хатын булырмын. Мин сине әнә шундый хан буларак сөярмен. Мин сине хәзер дә сөямен, дип хан бикәшнең итәгенә башын куйды. Сөйсәң шул, Җангали хан, диде Сөембикә. Без синең белән икәү, Булат бәк белән буйырган Сәйидне дә, Мәскәүнең бөек кенәзе Василийны да Казанның канын имүдән туктатырга тиешбез. Бездән башка бу эшне майтарырга берәү дә алынмас. Шушы сөйләшүдән соң Җангали хан бик нык үзгәрде.
Хатынына да, сарай олыларына да, Мәскәү илчеләренә ул текәлебрәк, турырак карый башлады. Аның күз карашында мәгънә чаткылары чагылды. Сүзләрендә дә читтән кергән ихтияр түгел, үз уеннан чыккан фикерләр барлыгы сиземләнеп куйды. Бу үзгәреш Сөембикәне чиксез куандырды. Чөнки ханның яңа фәрманнары хакыйкый чынбарлыкка туры килә иде. Алар астыртын эш йөртүчеләрнең мәнфәгатенә суга, Мәскәүнең өметләренә аркылы ята иде. Ханның кулы катылана башлауга, халык иркенрәк сулап куйды. Казан йорты күзгә күренеп тернәкләнеп китте. Хан болында да, арча кыры белән кунак атавында да сәүдә гөрли. Нугайлы бәкләр, мирзалар, сәүдәгәр базаркәннәр Казанга ил булып килеп, җәй буе жылкы, куй, дөя белән сәүдә итәләр. Бу туганлык, дуслык сәүдәсе ике илне дә бик ныгыта байыта иде. Себердән ирбет чикләүгә кеш, бүре, төлке тиреләре, нарат сагызы, шәер алып киләләр. Хаҗи Тарханнан балык җилеме, балык майы, каклаган балык килә. Кырымнан йөзем, бадам вә алма ташыйлар. Гөрли базар, гөрли туганлык. Казан мөселманның шимали кыйбласына әверелә бара иде. Татар Нугай арасындагы бу кардәшлек, үзара ярдәмләшеп яшәү Мәскәү өчен бик тә кирәкмәгән бер фәгалият булып, боярларны да, дин әһелләрен дә, олы князь Василийны да бик зур хафага ташлады. Илчеләр аша телдән дә шартнамә хатлар язып та, Василий Җангали ханның йөрәгенә курку салырга тырыша башлады. Бер яктан Мәскәү, икенче яктан Булатбәк өйрө битәрләүгә чыдый алмыйча, хан хәмер эчә башлады. Моны күреп торган Сөембикә гаҗиз булып: "Һай ханкай, куй бу яман гадәтеңне", дип карады. "Эшүмени бу, бикәм", диде хан аңа каршы. "Касыймда яшәгәндә урыс боярлары белән болай гына шөмрә идекмени", дип бөтенләй йөгәнсезләнде. Бер көнне шулай шактый гына сәрхүшләнгән Җангали хан: "Эх, Сөембикә ханбикә", дип күкрәгенә суга-суга җылый башлады. "Мәскәүгә биргән антым булмаса, мин синең сүздән чыкмас та идем." Сөембикә дәшмәде. Хан сөйләнеп мышкылдап утыра торгач йоклап китте. Бикә аның өске киемнәрен салдырып, түшәккә яткырды. Үзе төне буе кирфек тә какмады. Менә дигән кияүләрдән килгән яучыларны борып сайлана торгач, өлешеңә тигән бәхетең шушы инде, Сөембикә ханбикә, диде ул үз-үзенә сабыр гына. Тәкъдирендә әллә ниләр булса да ул кадәре хурланмас иде. Кысырлыгы хакында сүзләр куера-куера үзенә килеп җитсә дә, ул кимсенмәде. Кысырлыгы хакындагы сүзләр куера-куера үзенә килеп җитсә дә, ул кимсенмәде. Варисыз хан гаиләләре аз түгел. Әнә Мәскәүнең иң бөек князы Василийның хатыны да бала тапмый, дип бөтен дөнья сөйли. Василий хатынын айырып, яшь хатын алды. 4 ел тордылар. Балалары булмады. Гаип хатыннарында түгел, князьнең үзендә икән диделәр. Төрле хәлләр була җиһанда. Инде Василийның кысыр икәненә тәмам ышанып җиткәндә, яшь князьбикә юлбарыс йылында бала китерде. Бу турыдагы гайбәт Казанга да килеп иреште. Имештер, князьбикә бу ир баланы хәрәм юлдан тапкан икән. Гайбәттер ихтимал. Әмма князьбикә Елена түзә бит. Сөембикә дә ире каты куллы хөкемдар булса, төкерер иде ул гайбәтләргә. Әмма эшләр исерек Җангали әйткәнчә генә гади түгел иде шул. Ямани затлар астан теш кайрап йөриләр. Булатбәк белән Гәүһәр бикә генә түгел, заманында Җангалинең тәхеткә утыруын сорап йөргән бәкләр дә астыртын эш алып баралар. Бу кайнаштыру Сөембикә тарафынамы, әллә Җангали ханга юнәлтелгәнме, әллә икесенә бер юлы риялымы алар? Ни тели бу фирка? Билгесез иде. Шушы заманда Кырым вилаятында кинәт үзгәрешләр булып алды. Бөек Солтан Сөләйман кануни бакчасарай тәхетеннән Ислам Гәрәй ханны алып, аның урынына Сәхип Гәрәйне ханлыкка тәгаенләде. Кырым белән Мәскәү арасы янә яу сугыш мөхитенә килеп керде. Мәскәүнең кан вә жан дошманы Сәхип Гәрәй хан бакчасарай тәхетенә менүгә үк
Мәскәү өстенә яуга чыкты. Казаннан куылуның төп сәбәпчесе Василийга бөек үше булганлыктан, бу яуны оештыруда башлап йөрүче Сафа Гәрәй булды. Һәм үзе орышның иң кызган урынында кайнады. Ул бик күп дошман баһадирларын үз кулы белән шабып, турап һәлак итте. Кырылыштан исән калган пускан Мәскәү гаскәре чәчелеп беткәч, Сафа Гәрәй яу кырыннан бөек князь Василийга хат язды. Казанда хан булып торганымда, һич вакыт синең җиргә баскынлык кыйлмадым. Һич бер вакыт усаллык каст итмәдем. Бәлкем, сән үзең һәр вакыт бәңә золым итеп тордың вә һәр вакыт өстемә гаскәр җибәрә тордың. Кара халыкка иген икмәк, мал үрчетмәк өчен форсат калдырмадың. Яу артындын яу юллап, канымызны кырыттың. Яу артындын яу юллап, канымызны кырыттың. Мине ханлыкны ташлап чыгарга мәҗбүр иттең. Хәзер миңа фәкать Аллаһ Тәгалә куәт бирде вә үчемне алдым. Гаскәреңне ватып, зыран кыйлдым шөкер. Буның иләгенә эш бетмәс. Bundan соң да сәңә гадел тормасам кирәк. Сафа Гәрәй яугир бу хатны тоткын урыслар аша Мәскәүгә Василийга юллады. Бу вакытта князь Василий түшәктә үлем якасында ята иде. Һәм ул Мәскәүнең бөек князы 28 ел тәхеттә утырганнан соң 54 яшендә җиңелүен кичерә алмыйча җан тәслим кылды. Казан тәхете әтрафында кайнашучы олы вә кеше бәкләр өчен бөек князь Василийның вафаты шөпшә оясына шыбык тыгып шыбыннагандай тәэсир итте. Сөембикә, Кырым, Мәскәү сугышы башлангач, иркен сулаган иде. Сафа Гәрәй баһадир рәхбәрлегендәге Сәхип Гәрәй ханның куәтле гаскәре Мәскәүгә йөри башлаганын ишеткәч, Казан сараенда тынычлык урнашты. Мәскәү тарафдары тынып калды. Казан яклы ватан сөяр мирзалар төз атлап йөри башлады. Ләкин бу тынычлыкның вакытлыча гына икәнен, шомлы бер тын алу гына икәнен Сөембикә бик ачык төшенә иде шул. Шуңа да дивани мәҗлесләрдә элек Мәскәү эте булган бәкләрнең Сафа Гәрәй ханны суярга дип төнен баш күтәргәннәрнең Мәскәүгә яу шабарга кирәк, Сәхип Гәрәй хан белән Сафа Гәрәй баһадирга ярдәм булыр дип, Җангали колагына тукып торулары хакында уйлап, Сөембикә пошаманда яши башлады. Казанның яу шабуы Сафа Гәрәй баһадир өчен әлбәттә бик зур ярдәм булыр иде. Казан явы колоннага йөреп, Мәскәү явының артына китереп урса, алар тагын да зуррак җиңүгә ирешерләр иде. Әмма буш казна белән соңгы яугирләрне олы яуга озату да бик зур ахмаклык булыр иде. Сөембикә бөтен көче белән яуга алгысыган угылларны, бәкләрне бу эштән тыйды. Шулай итеп, ул хәтта үзенә дустана булганнарны да дошман ясады. Мондый мөхиттә дус дошманга, дошман дуска әверелү ихтималы тагы да артты. Кузгалыш булу бик мөмкин, әмма бу кузгалыш кай тарафка юнәлер, аңлап булмас дәрәҗәдә буталган иде. Сөембикә Җангали ханның үзен генә калдырырга да, үзе генә ялгыз кунарга да курыкты. Кемдер аларны сагалап йөридер сыман тоела иде аңа. Җангалигә иярә килгән Касыйм хан кирмән бәкләре дә сәер сәясәтле кебек тоела. Алар да хәзер ханны кистереп якламый кебек. Алар чынлап та Василий князь үлгәч, Җангали ханга каршымы? Шулай шомлы көннәр, борчулы төннәр үтә торганда, Мәскәүдән шапкыннар кайтып төште. Тәхеттә мәрхүм Василийның 4 яшәр угылы Иван калды, диделәр алар. Бу хәбәрне ишеткәч, кешеләр бер үк сүзне кабатладылар. Бәз иске шартнамәләр, антлар бозылачак икән. Шул атнаны ук Мәскәүдән илчеләр килеп җитте. Алар исә шартнамәләрне яңарту максаты белән Җангали ханның йортына узып, иске шартнамә көчендә кала дип имза алып, аңа ханның алтын нишанлы мөһерен бастырып, кайтып та китәләр. Моны белгәч, бәкләр аптырашта кала. Ул да түгел, бәкләрнең олысы, кешесе акырып-бакырып Җангали хан өенә басып кереп, бик олы гауга куптардылар. Бу хәлләрне ханның үз авызыннан ишеткәч, Сөембикә егылып китә язды. Күңелендәге соңгы өмете сүнгәндәй булды. Икенче көнне Булатбәк өйрө чакырган диван мәҗлесеннән кайтып егылгач, Җангали хан бөтенләй мискенләнде, бетереште. Казан тәхетендә рәхәт ял итәргә өметләнеп килгән үсмер ханны бер көндә 10 елга картайттылар.
Элек аны Мәскәүгә файдалы эш кылса хуплыйлар иде. Шул ук кешеләр хәзер элекке шартнамәне яңартканы өчен чак үтермәделәр. Ханны үтерү ихтималияте чынлап та бар иде. Шуңа күрә хан Сөембикә йортыннан чыкмаска тырышты. Сөембикә дә эшне төптән аңлады. Ханның эшләре бик мөшкел иде. Асылда хан үз сакчылары урап алган төрмәдә утырырга дучар иде. Сөембикә, Җангали хан авыру дип игълан ясады. Шулай атналар, айлар узды. Диван мәҗлесләре ханнан башка гына узды. Мәҗлестә Булат бәк хуҗа булып калды. Тора-бара Казан бераз тынычланды кебек. Шым узды сыман. Җангали хан ныклы сак астында хан сарайга йөри башлады. Хан җанаплары савыккан икән, шөкер, диде Булат бәк. Сәхрәгә чыгыш кирәк, сәхрәгә. Чынлап, диде Атабай бәк. Бүген минем угылымның мишәл елы тулган көне. Бүген минем угылымның мишәл елы тулган көн. 12 яшь. Шул сәбәбилә мин диван мәҗлесен вә Җанабел Гали хан хәзрәтләрен үрдәк авына дәшәм. Җангали ханга жан кирде. Бу тәкъдимне барча олылар күтәреп алды. Күптән ауга чыккан юк, бик шәп булыр, диештеләр. Хан риза булды. Ауны олылап, шаушулап үткәрергә булдылар. Һәм Казанда торган чит ил сәүдәгәрләрен, илче-килчеләрне дә чакырып, Казан елгасының ар ягындагы болынга чыгып киттеләр. Сөембикә сизде, күңеле белән сизде. Әмма барма, зинһар, сунарга барма, ханкай җанкай, дип әйтергә теле әйләнмәде. Ау 3 көнгә сузылды. Сөембикә җанын кая куярга белмәде. Күзенә шытлым йокы кермәде. Урык-сурык йоклаганда да саташып бастырылып, куркыныч төшләр күреп ватылып уяна иде. 3нче көн азагында шапкыннар хәбәр китерделәр. Җангали хан ауда һәлак булган, диделәр. Хәбәр артыннан хәбәр таралып, ханны үтергәннәр икән дигәне дә өскә калкып чыкты. Имеш аны Булат бәк шәнишкән икән. Юк, Җангали хан аты сөрлегеп имәнгә бәрелеп үлгән. Үрдәккә аткан ядрә аңа тигән дип әйтүче дә булды. Дөрес, ау вакытында мылтык ядрәсеннән дә ук тиеп үлүчеләр дә булгалый. Әмма Җангали хан бәрелеп тә, ядрәдән дә түгел, ук җәрәхәтеннән үлгән иде. Сөембикә ауда катнашкан тугры адәмнәреннән сорашты, әмма берәү дә төгәл әйтә алмады. Имеш, алар Ыстанга кайтканда хан жан тарткан булган инде. Ни өчендер Ыстан янында ханның якыннары булмаган, алары кайда йөргән, билгесез иде. Сөембикә шаһитләренең күзеннән күрде. Барысы да ялган сөйли иде. Сөембикә ханбикә ел ярым ир белән яшәп, кыз килеш тол калды. Ирен җирләгәннән соң ул бик сәер халәттә яши башлады. Күп уйлады ул мәрхүм турында. Бер күрештә үк Җангали хан аңа ошамаган иде. Ханның җебекилеген күргәч, ошамау урынына жан бизү килде. Нишләмәк кирәк соң? Кияү миңа ошамый дип, атаң өенә кайтып китәргә соң иде инде. Анасы Сойгылы бикә шаярыпмы, чынлапмы, кәефе килгән чакларда җырлап бии торган иде. Кыштыр-кыштыр туныңны кыштырдатып киярсең. Бәхетеңә туры килгәч, карт булса да сөярсең. Сөембикә дә шул рәвешле тәкъдиренә буйсынып, сабый холыклы иргә хатын булып яшәргә ниятләде. Тора-бара ул бишара Җангали ханчыкны баласы кебек, энесе кебек кызгана, тәрбияли карый башлады. Аның ахмаклык дәрәҗәсендәге бер катлыкланмышларына күнегеп китте. Ул бишараны үзе белән иярә килгән якыннары да сөйми иде. Бигрәк ярдәмсез иде шул мәрхүм. Сөембикә дә аңа нәфрәтле булса, кем ул сабыйны яклар, юатыр иде икән? Гомере озын булып, Сөембикә тәрбиясендә бергә яшәгәндә, ихтимал, Җангали хан булып та, ир булып та өлгергән булыр иде. Әмма аның өлгереп җитүе берәүгә дә кирәк түгел иде шул. Мәрхүм Җангали хан астыртын шагучылар корбаны булды. Сөембикә тол хатын буларак, йола буенча иренең 3-сен, 7-сен, 40-ын үткәрде. Мул итеп садака хәйр өләште. Иренең ел ашы узмаенча капкадан түгел, ишегеннән дә чыкмады. Йылы узгач та ишек алдына бакчага гына чыгып кирде дә, урамда, күчәдә күренмәде. Хан сарай көтепханәсеннән Кабан күле буендагы сөембах эшләреннән аны читләштерделәр.
Хан сарай көтөпханәсеннән Кабан күле буендагы сөембах эшләреннән аны читләштерделәр. Шулай итеп, бу олы ике эш ярты юлда туктап калды. Сөембикә бикләнеп тыныч яши, ә Казан каласы астан кайный иде. Ниндидер эшләр эшләнә, ни кылынганын берәү дә белми, кемнәрдер төнлә шатыр чабып урамнардан уза. Сөембикә йорты алдында да әллә нинди шикле кешеләр күренгәли. Ниһаять, Ханбикә белән Җангали хан яклы булган кешеләрне суеш башлана икән дигән шомлы шышын-пышыннар күбәйгәч, Сөембикә якыннары белән атасы йортына Нугайга, Сарайчык каласына кайтып китте. Атасы Әмир Юсуф Казан хәлләреннән хәбәрле иде. Кызы кайтып кергәч, күтәрелеп бәрелмәде. Бераз утыргач кына әйтте. Кысмәтдин качмак юктыр кисмәккә, диде. Язмыштан юктыр узмыш. Сөембикә атасы йортында артык жан булмаса да, бик көтеп алынганда түгел икәнен аңлап, сөйләшмәс булды. Чакырулы мәҗлесләргә йөрмәде, көннәр буе ахирәтләре белән көтөпханәдә утырып, ханәкәсенә йоклар өчен генә кайта иде. Сөембикәнең качып киткәндәй төнлә юкка чыгуы турындагы хәбәр яклаучысыз калганнар күңеленә шом салды. Җангали хан белән хан Кирмәннән, Мәскәүдән иярә килгән 100дән артык якыннары да тиз генә Казаннан чыгып качты. Булат бәк өйренең суюыннан куркып, алар Касыйм хан Кирмәненә дә тукталмыйча туп-туры Мәскәүгә чаптылар. Бу өер Мәскәүгә Иван Васильевичка барып сыенды. Шуртаннан сибелеп качкан балык көтүедәй, Себердән, Нугайдан, Хаҗи Тарханнан килгән бәкләр дә төрлесе төрле якка чәчелеп бетте. Тагын да хәтәррәк хәлләр башланачагын сизенеп, тагын 60 йорт кавеме белән бергә кубып, туган җиреннән читкә күченде. Шулай итеп, Казан йорты бушап калды. Сафа Гәрәй ханның Сөембикәгә өйләнүе. Булат бәк белән Гәүһәршат бикә Сафа Гәрәйнең Мәскәү гаскәрен туздырганын вә бөек кенәз Василийның вафатын ишеткәч, аптырап калмады. Аларга ничек булса да бер кебек иде. Әмма бикә шактый озак дәшми утырды. Ниһаять, ул каты сүзен әйтте. Сафа Гәрәйне тәхеткә чакырт, диде. Бик тиз генә ышанычлы адәмнәр Кырымга, Бакчасарайга йөгерсен. Сәхип Гәрәй хан безгә Сафаны хан тәгаенләсен. Булат бәк шул сәгатьтә үк бөтен Казан халкы исеменнән хат язып, Сәхип Гәрәй ханга илчеләр җибәрде. Сөембикә киткәч, Казан ятим калды. Аның яклылар буйыкты. Аннан көнләшүчеләр баш калкытты. Казанның күренмәс хуҗасы Гәүһәршат бикә булса, урам күчәләрдә, хан сарайда Булат бәк ширин баш иде. Ул хаким, ул хөкем чыгара, ул ярлыкый, ул ясак салым җыя. Хәзер инде маяны Мәскәүгә бирми, башкаларга да таратмый, казнага да күчерми, үзенә ала. Халык бәккә нәфрәтле, әмма нәфрәте ничаклы көчле булса, куркуы да шул кадәр. Дәшми. Шундый шомлы хәятта яшәгәндә, халыкка бер вакыйга кирәк. Олы фаҗигамы, зур шатлыкмы, җир тетрәүме, койрыклы йолдыз килүме, ни дә булса кирәк. Юкса тиле бер кузгалыш, баш калкытыш булуы ихтимал. Нәкъ шул көннәрдә сүз таралды. Имеш, Кырымнан Казан тәхетенә Сафа Гәрәй Баһадир хан булып килә икән. Бу хәбәрне ишеткәч, Казан халкы кырык эшен кырга ташлап, Кырым юлына чыкты.
Урам күчә тулып халык агыла. Олы бәкләр яхшы дирбияле атларга атланып, затлы киемнәрен киеп хан каршына чыккан. Бәкләр башында Булат бәк Ширин белән Сәйит буйырган тора. Манарадагы бактан «Киләләр!» дип кычкыргач, җәяүле халык юлга төшеп хан каршына йөгерә башлады. Ләкин Сафа Гәрәй ханның жан сакчылары халыкка каршы төште. Кечкенә айбалта тоткан җәяүле сакчылар халыкны ханга якын җибәрмәскә тырышты. Халык бераз сүрелә төште, әмма Сафа Гәрәй ханны алкышлау кимемәде. «Мәрхәбә, Сафа хан! Машалла, хан!» дип гүли халык. Сафа Гәрәй хан мәһабәт иде. Кырымнан ни ара җир килеп тә арыган кебек түгел. Ул бераз улгайган, гәүдәгә дә ныгып киткән, киң җилкәле, нечкә билле, ярдә шәм кебек төз утыра. Кыйммәтле бәйрәм киеме кигән ясанган. Җылгыр атын уйнатып хан килә. Килә түгел, кайта. Ат уйнатып Сафа Гәрәй хан Казанга кайта. Баһадир хан кайта. Мәскәү гаскәрен тармар кылган батыр кайта. Гаскәр башында ханның уң кулында икенче баһадир Кышчак угылан йөри. Сафа Гәрәй хан шушы Казаннан кара төндә, кара суеш төнендә качып киткән иде. Бүген аны бөек галиб, газый, җиһад батыры һәм сөекле хан сыйфатында алкышлыйлар. Сафа Гәрәй хан шиксез горур, йөзендә шатлык нуры. Казан бәкләре ярдән төшеп, хан атының тизгенен тотарга тиеш булсалар да, үзәңгегә ябышып, хан ябынчасының итәген үбәргә тиеш булса да, бу йоланы үтәргә халык җай бирмәде. Ханны урап алып, атыннан төшереп, янә кул ышына күтәрделәр. Бираздан Кышчак угланда халык кулында, өстә иде. Кулдан төшермичә, хан белән баш угланны урамнар буйлатып, хан сарайга күтәреп кайттылар. Каравыл да, айбалталы усал сакчылар да бер нишли алмады. «Бу синең үз тәхетең, Сафа Гәрәй хан!» диде халык. «100 яшә, Сафа хан! Тәхетең дә, бәхетең дә шушында булсын!» Сафа Гәрәй хан Кышчак ишетерлек итеп кенә әйтте. «Тәхетең дә, бәхетең дә, ләхетең дә шушы булсын» дип әйтүеме халыкның? Бәхет яулаган тәхетле, тәхет яулаган ләхетле була. Бу ханнарның кара тәкъдире, кыйсмәте. Сафа Гәрәй хан эргәсендә иң нык бөтерелгәне Булат бәк Ширин булды. «Элеккеге җыланлыкларын юарга тырыша», диде Кышчак углан. «Юк», диде хан. «Мине тәхеткә чакырып илчеләр җибәргәненә бүләк өмет итә». Хансарай ишеге янында җыен сыман нәрсә булып алды. Сафа Гәрәй хан Казан халкына сәлам бирде, халык аны гүләп яна алкышлады. Соңра Булат бәк ханга карап әйтте. Юл тузанын кагып, мунча кирип, шәйләп алгач, хан күтәрмәк мәҗлесе булыр. И хан! Сафа Гәрәй төксегенә бәкләри бәкне бүлдерде. «Мине хан итеп бер күтәрдегез бит инде», диде. «Үз теләгем илә тәхет ташламадым. Телем белән дә, кулым белән дә мин ханлыктан ваз кичмәдем. Сез дә мине кырылтай җыеп, бер тавыштан шартнама язып тәхеттән төшермәдегез. Бәс, элеккеге кырылтайның карары куәтендә кала. Хәзер бәкләри бәк Булат Ширин кырылтай вә хан күтәрмәк булмас, әмма дивани мәҗлес булыр. Тиешлеләрне син, Булат бәк, өйләдән соң диванга тупла». «Ләббәй хан, башым өсте», диде бәкләри бәк. Кырымнан килгәннәрнең баршасында Казан бәкләре, мирзалары, бистә халкы мунчага алдырды. Сафа Гәрәй хан белән Кышчак угланны Таһир мунчасына алып киттеләр. «Кәбихҗан», диде Сафа хан ләүкәдә утырганда. «Булат бәкне әйтәм. Кунак атавында да мине шушы күсе каршы алды. Полицки кылычыннан шаптырырга, урыс мылтыгыннан аттырырга, Мәскәү кулы белән мине үтерергә көтеп, сөенеп каршылады. Бүген дә өер башында шушы сасы көзән тора. Бу юлы үзе чакырды. Ни уе бараның? Бу юлы кем кулы белән аткармакчы? Әллә соң мин дөньяда 2 кабат яшыйммы? Бу хәлләр бер булды бит инде. Сәйитләр Сәйитидә кочак җәеп каршы алды, кочак җәеп каршы алып, бәйләп Мәскәүгә озатмак булган иде. Бүген дә Сәйит алкышлый. Исеме генә башка. Буйырган.
Хан, диде кызчак. Булат бәк белән буйырган Сәйид ни өчен сине чакырып алганын беләсеңме? Мәскәүне җиңгәч, Василий үлгәч, Сафа Гәрәй ханның Казанга йөриячәге көн кебек ачык иде. Казанны көч белән алачагы да билгеле иде. Син көч белән алсаң, алар дарда җилфердәп торачак иде. Булат бәктә баш бар. Гәүһәр шатта, диде хан. Сафа Гәрәй ханның уйлары хакыйкатькә якын иде. Икенче тапкыр ханлык идарәсендә дә ул Сафа Гәрәй хан бу ике әдәмнән, Булат бәк белән буйырган Сәйиттән әшәкелек күрәчәгендә, күп хан коялачагында сиземле иде. Әмма тәдбирле, куәтле, зиһенле баһадир Сафа Гәрәй хан алда карадан-кара көннәр булачагын аңламый иде әле. Казан казнасының бушавы әле ул төп фаҗига түгел. Үзара талаш, мал бүлеш, астыртын эшләр диван бәкләрен төп максаттан, илне ныгыту сәясәтеннән айыра. Илнең икътисади куәтеннән башка бер генә мәмләкәт тә хәрби куәт туплый алмый. Илнең матди байлыгын күбәйтү өчен җир биләүчеләр, җәйләү, урман хуҗаларының кара халыкка булган мөнәсәбәте мөгамәләсен үзгәртеш кирәклеге турында бер генә хан да, бер генә олы бәк тә уйламады. Хан алышынган сайын хараш салымы арта барып, икмәк үстерүче ашау хакына гына эшләүче кара колга әверелеп бара иде. Кара халыкны шәрә калдырып талау казнаны байытырга тиеш иде кебек. Әмма салым ясак арткан сайын дәүләт казнасы бушый бара. Дала мирзалары да күршесенең җәйләүенә барымтага йөреп, мал куып кына дәүләт арттырып була дип нык хаталана иде. Шыңгыз Батый заманасындагы идарә ысуллары инде искергән, яраксыз өслүпкә әйләнгәнен ил агаларының күбесе аңларга теләми иде. Утчагар мылтыклар, туплар, шартлаткычлар белән бөтен илләр кытырып коралланган дәврдә Идел буе дәүләтләре, ханлыклар, кылыч, ук җәяне төп сугыш коралы санап, ялан җирдә каты оста урышып, дошманын җиңә алса да, таш калгага кирип кашкыннарны ала алмый, шәһәрләрне җимереп керә алмый, шәһәр калга тирәсен талап, шуңа канәгать булып кайтып китә тордылар. Борынгы ата-баба данын үзенеке санап, безләр Шыңгыз каныннан дип шапырнучы буынсыз ханнар, эшлексез бәкләр дошман илләренең борын төбендә тимер вә утлы кораллы гаскәр тәрбия кылып, калын таш диварлы калгалар салып, икмәк тәгамне күп елларга җитәрлек саклап, куәтләнә барганын күрмәс дәрәҗәдә биек борынлы иде. Сафа Гәрәй хан Казанның соңгы ханнарыннан иң тәдбирлесе, әнә шушы хәлләрне аңлаучы бер бөек әдәм иде. Казанның иң куркыныч дошманы Мәскәү дип күпләр әйтә килгән бер заманда, "Юк", диде Сафа Гәрәй хан. Казанның иң куркыныч дошманы Мәскәү түгел. Казанның иң котышкыч дошманы Казанның үзара талашып, кырышып яшәүче олы бәкләре, буынсыз җаннары. Илебез тыныч булмаганга, туганнар үзара тату булмаганга, Мәскәү безнең өскә менә. Казан өстенә кара яуларны яман татарлар үзләре чакыра. Дөрес, Казан Мәскәү белән дус яшәргә тиеш. Мәскәү Казанны хөрмәт итсә генә, ике арада дуслык булыр. Мәскәү Казанны хөрмәт итсен өчен, Казан йорты икътисади яктан да, яу куәте белән дә Мәскәүгә тиң булырга лазым. Юашны басалар, усалны асалар. Мәскәү илә дус яшәп, йортыбызны ныгытырга Аллаһ Тәгалә үзе куша. Без күршегә яу булмабыз, күрше безгә яу булса, кул кушырып тормабыз. Дивани мәҗлестән уллар бик канәгать гәп корып, эш дәрте илә таралдылар. Сафа Гәрәй хан тәхетендә калды. Ул үз янына Атабай бәкне чакырды. "Боерың, и хан", диде Атабай бәк керә-керешкә. Сафа хан бу кешенең астыртын эш йөртүче, мал сөюче, кыек ятканны үз ягына аударучы бәкләрнең берсе икәнен бик яхшы белә иде. Мәскәүгә хан илчесе сыйфатында барып, ханга каршы өер туплаучы, чынлыкта Сафаны Василийга сатучы бәндәнең Атабай бәк икәне бөтен Казанга мәгълүм иде. Хан аның үзенә генә хан сарайга килергә кушкач, Атабай бәкнең коты табанына төште. Хан үч алачак дигән уй аның йөрәген көйдереп алды. "Атабай бәк", диде хан, "эшләр бихисаптыр. Әмма минем гаиләм Нугайда, кайнатам йортындадыр.
Аларны монда кайтармак лазымдыр. Үз җегетләрең белән бу эшне син майтарсаң, шат булырмын. Атабай бәк моны һич көтмәгән иде. Мәскәүдәге хыянәте өчен хан бүген аны астыра ала иде. Сафа Гәрәй хан Кырымнан көчле гаскәр белән килде. Бөтен капкаларда, һәр кишүдә, һәр ишек төбендә, хан сарайның һәр борылмасында күпләп аның сакчылары тора. Чынлыкта исә Атабай бу әзерлекне үзе өчен, аның белән бергә хыянәтче илчелекне асрар кисәр өчен дип инанган иде. Башыңны кисәм дип әйтәсе урында, олы йомыш кушкач, Атабай тагын да ныграк каушады. Хан гызырын ишеткәч, ул сүзсез торды да, үз урынындамы дигәндәй башын сыйпап карады. «Кайчан сәфәр?» диде ул. «Хәзер үк», диде хан. Шулай итеп, Атабай бәк ханның хатынын, баласын вә хезмәтче кулларын Казанга алып кайтырга дип юлга чыкты. Ханның: «Үз җегетләрең белән бу эшне син майтарсаң, шат булырмын» дигән сүзен Атабай бәк башкачарак аңлаган иде ахрысы. Икенче көнне Сафа Гәрәй ханга Кыршак угылын әйтте. Атабай хатыннарын, балаларын, тагын иң якын ахирәт дусларын Котлулсын бәк, Кадыш бәк, Бакшы Яутәкне дә шируенә ияртеп алып киткән, диде. Хан әйтте: «Димәк ки, Атабай бәкнең качуы шушы. Үзләренең кабахәтлекләрен үзләре белән алып китсеннәр», диде. Ханның юравы юш килде. Атабай бәкнең үз өйрө белән Мәскәү юлына төшеп, Иван кенәзгә сыйынырга киткәнлеге беленде. Ханның гаиләсен Әмир Юсуфның улы угылы Юныс Мирза Казанга илтергә алынды. Казанга китәсе карван әзерләнеп беткәч, Сөембикә яңа ахирәте Мәхликә Солтанны бер җир буе озата барды. «Бәхетле син, ахирәт», диде Сөембикә. «Кара бәхетле», диде Мәхликә. «Авызыңнан җил алсын, тфу, әстәгъфирулла», диде Сөембикә. «Хан хатыны бәхетле буламыни», диде Мәхликә. Сөембикә дәшмәде. Бу сүз аның үзенә аталган сыман тоелды. Хан хатыны бәхетле буламыни дип ул, бәлки, үз язмышын уйлап әйткәндер. Ни уйласа да, аларның язмышы уртак иде. Кәрванбаш олы юлга борылырга хәбәр салды. Сөембикә ахирәтләре белән атларын туктатып, китеп баручыларга яулык булгады. «Юныс абыкаем!» дип кычкырды Сөембикә. «Казаныма сәлам әйт! Мөхәммәдияр остазга әманәтемне җиткер!» Юныс Мирза ярар, барысында үтәрмен дигәндәй кул изәде. Сөембикәне тагын сагыш, моң басты. Сафа Гәрәй ханның тәкъдир дәфтәренә шулай язылган микән соң? Ихтимал, шулайдыр. Узганында Сабый хан өстенә зур кара яу белән бөек кенәз Василий баскынлык ясап, күп каннар агызып, күп җаннар чыгуга сәбәп булган иде. Бу юлы да Казан йортын тәртип итәм дип торганда гына Сафаның тән җылысы тәхет бәрхетенә сеңә башламаган көйе Мәскәү гаскәренең Казанга яу чыкканлыгы беленде. Ни кылсын яңа хан? Дошман явының Казанга килеп камап алуын, талап китүен көтеп ятсынмы? Сафа Гәрәй хан җәһәт кенә карар кылды. Тиз арада яу гаскәре туплап дошманга каршы яуга чыгарга, Казанга якын җибәрмәскә дигән фәрман халыкны изге яуга, азатлык өчен көрәш яуына, җихад сугышына күтәрде. Бу яуны Сафа Гәрәй хан белән Кыршак угылан икәүсе алып китте. Түбән Новгородка җиткәч, ике гаскәр башка-баш очрашып, каты орыш булды. Семен Гундарев белән Василий Знаменский кенәзләре рәхбәрлегендәге Мәскәү гаскәре җиңелеп, Түбән Новгород калгасына кирип качты. Сафа Гәрәй хан белән Кыршак угылан бу яуда оста сугышчылар, курку белмәс баһадирлар икәнлеген тагын бер кат исбат иттеләр. Алар чыннан да хәрби эшләренең бөек осталары иде. Әмма аларның батырлыгы шиксез булса да, шәһәрне алырлык түгел иде. Дивар капка вату өчен тарамнар, бүрәнә дөмбеләрнең булмавы яртылаш кына җиңү китерә иде. Капкага кирип өлгермәгән урыс яугирләрен әсир итеп, Түбән Новгород тирәсендәге авылларны яндырып, Сафа Гәрәй хан Казанга кайтты. Шул урыштан соң Мәскәү белән Казан арасындагы кыска сугышлар булгалады. Ахыр килеп ике арада 2 еллык тынычлык урнашты.
Хатынын, беренче улын Казанга кайтарткач, Сафа Гәрәй хан тагы да яныбрак эшли башлады. 3 ел күрмәгән хатыны, 3 ел күрмәгән угылы үз янында булгангадыр ахрысы, ханның кәефе һәр чак һәйбәт булды. Олы бәкләр дә, мирзалар да, Булат бәк белән буйырган Сәйид тә үзләре майтарган эшләрен һәм ханга, һәм халыкка күрсәтергә тырышты. Әлдән-әле буйрыкларны үтәргә әзер икәнлекләрен сиздереп тордылар. Сафа Гәрәй хан да аларның элеккеге этлекләрен онытканга салышты. Әгәренки алар яңадан да Казан йортына хыянәт кылмасалар, ихтимал шынлап оныткан да булыр иде. Беркем дә хатадан хали түгел. Шуңа күрә хан ул мәсьәләне кабат куертмады. Казна сандыклары такыр булса да, Сафа Гәрәй хан Сөембахны төзү өчен үз хәзинәсеннән күп кенә акча бүлеп бирергә булды. Сөембикә башлаган китапханәне торгызу өчен диван мәҗлесендә кистереп куйды. Без мөселманнар сугышып кына, барымта алып кына, баскынлык хисабына гына тереклек итмәбез. Хак Тәгалә гыйнаяте илә без мәдәният, шигърият, истирахат әтрафында яшәдек вә яшәргә ниятебез. Китапларын, ярлыкларын, шартнамәләрен кадерләп сакламаган халык кол булырга мәхкүм. Андый халыкның тарихы көл булырга дучар. Ягъни халкың кол булса, тарихың көл булыр. Һәр бәк, һәр мирза үз җирендә гөл бакча ясарга тиеш. Чөнки һәр бәндә үз йортын гөлгә ураса, бөтен ил гөл бакча булачак. Хуш, тормыш шулай барса, Казан ханлыгы моңарчы күрелмәгән шөһрәткә ия булачак иде дә. Тарих 941-дә, 1535 елда, куй елында Мәскәү бик күп гаскәр тәртип итеп Казан өстенә җыенганын белгәч, Сафа Гәрәй хан бәгыре өзелердә итеп бер төкерде. Токымыңны ырайым. Бу ни хәл соң, Кара йөрәк. Һич булмаса, сулыш алырга ирек бирсәләр икән. Илне саклау өчен Казанның үз куәте генә җитмәячәген Мәскәү дә, башка тугандаш кан-кардәш мәмләкәтләр дә бик яхшы белә иде. Шундый олы яуга каршы чыгарга куәтең булмагач, дошманың капка төбенә килеп, туб ата башлаганын ярхәмәкаллаһ дип тәсбих тартып утырырга гына кала. Сафа Гәрәй хан бу шишелмәс мәсьәләнең шишелешен бер генә юл белән, һәр күрше дәүләт белән туганлашу, ягъни һәр күрше мәмләкәттән кыз алу юлы белән тапмак булды. Теге кара елда Казаннан Бакча сарайга кайткач, Нугай бәге Шәйх Мамайның кызы Мәхликә Солтанга, соңра ул Кырымның иң улы бәкләренең берсе Тәүран бәк кызы Латифә Тутайга өйләнгән иде. Хаҗи Тарханның Сабыр Мирза кызы Хуркизә дә Сафа ханга 3нче хатын булды. Сибир ягы Шәйбани хан дәүләт ярының кызы Җидегән бәгим дә Сафа ханга кияүгә чыкты. Урыслар белән дә кодалык туганлык форсаты чыгып, ул Рәзән каласының иң улы баяры Семен Казиевның кызын үзенә ризалаштырды. Хуш, димәк, хәзер Казан иле гел кодалар, туганнар, дуслар белән уратылган бер бәхетле, тыныч атау булырга тиеш иде кебек. Шыннан да Сафа ханның кайнаталары аңа бик ярдәмчел булды. Узган ханлык чорында Шәйх Мамай бәк аңа бик яхшы атлы гаскәр биргән иде. Бу юлы да ул Сибирдәге кайнатасы дәүләт ярдан да, Рәзән баярлары ягыннан да, агасы Сәхип Гәрәй ханнан да, кайнатасы Тәүрән бидән дә гаскәр сорар. Һәм шул куәт илә Казан җиренә басып кергән кара яуны җиңәр. Һич югында яуны кире борылырга мәҗбүр итәр. Шушы сәясәт вә туй вә сәясәт мәшәкатьләре белән Сафа Гәрәй хан вакыт узганын сизми дә калды. Вакыт узган саен Мәскәүнең яу чыгарга дәрте арта барганын да онытып җибәргән иде. Хәбәрләргә караганда, Мәскәүнең кара яу белән Казан өстенә озакламый чыгачагы шиксез иде. Сафа Гәрәй хан әле яңа гына туйдан кайтып киткән кодаларына, кайнаталарына гаскәр сорап чапкыннар күндерде. Хатка җавап итеп, иң әүвәл дәүләт яр кайнатасы 10 меңлек атлысын Казанга юллады. Аннан Нугайлар килеп җитте. Хаҗи Тарханнан да бераз атлы булды. Рәзәннән Семен Казиев кына дәшмәде. Бакчасарай ханы Сәхип Гәрәй үзенчә гамәл кылды. Ул гаскәр, корал юллый алмады. Әмма Мәскәүнең яшь кенәзе Иван Васильевичка тузлап бурычлап хат язды. Мин Кырым вилаятының түрәсе Сәхип Гәрәй хан. Сүзем. Әгәр дә ки син, минем ир туганым, Казан ханы Сафа Гәрәй илә килешеп барышып яшәсәң,
Казан аталган минем йортымны хөрмәт итсәң, вә дәхи син Казан йортыннан ясак алмасаң, халкына зулым зәхмәт кыйлмасаң, мин синең берлә дустлыкта вә үзара хөрмәттә вә сөешеп яшәргә разыймын. Әгәр дә ки син Казан өстенә баскынлык итсәң, илчеләреңне бакча сараемда күзем күрмәсен, чапкыннарың җиремә аяк басмасын. Без синең белән кан дошман. Шулай була калса, синең атаң Василийга зилзилә япкан кебек, Сафа Гәрәй хан белән җиреңә басып кирип, тагын туздырачакбыз. Бу сүзләр тәэсир иттеме, әллә башка хәтәр мәсьәләләр килеп чыктымы? Мәскәү гаскәре бу юлы Казан өстенә йөрүдән тыелып калды. Күп тә узмастан, Мәскәү янә Казанга яу әзерли башлады. Сәхип Гәрәй хан илчесе аша Иваннан Казан өстенә бармавын үтенеп янә хат юллады. Үз җиһәтендә 4-нче Иван имзасы илә язылган хат Сәхип Гәрәй ханга килеп иреште. Бу хатында Иван Казан җиренә яу белән бармаска ант итә иде. Шулай итеп, Сафа Гәрәй хан белән Сәхип Гәрәй ханның тырышлыгы аркасында илче-килче кунак төшем алмашып 5 еллап гомер тынычлыкта узды. Шушы тыныч еллар эчендә Казанда сәүдә гөрли, йорт ныгый, казна тулылана торды. Тәхет хан сарай әтрафындагы гаугалар бетте, астыртын эш йөртүчеләр дә койрыкларын кысып, шымып калдылар. Менә шул чакта Сафа Гәрәй ханның урыс ягыннан алган хатыны үлеп китте. Тагын бер хатын алырга хан өчен форсат ачылды. Диван мәҗлисеннән соң намаз, намаздан соң чәй, чәйдән соң уен истирахат вакыты җитте. Сафа Гәрәй ханга нәрт уйнарга тәкъдим ясадылар. Хан кул ишарәсе белән уеннан баш тартты. Ул бүген иң яраткан уены шатранж уйнарга да риза булмады. Ярар, артык кыстап эшен пешермик дигәндәй, хан якыннары кайсы шатранж уйнарга тотынды, кайсы нәрт шакмакларын таратты. Хан исә читкәрәк китте. Аның кәефе әйбәт түгел иде ахрысы. Ул тәрәзә янына килеп, бурыска таянды. Казан елгасы өстендә бихисап кеше тәтке шуа иде. Яр тавыннан чанага төялеп кызлар төшә, шыркылдыйлар, йыгылалар, бәке тирәсендә киленчәкләр кер чайкый, чиләкләренә тутырып су ала кызлар, аннан салмак атлап тауга менәләр. Авыр йөк ташыйлар димәсең, валлаһи йөрешләре салмак бию шикелле. Аталык бәк уенчылардан аерылып, икенче тәрәзә янына килде. Ул да Казан елгасына бакты һәм аңлады. Сафа Гәрәй ханны өйләндерергә кирәк. Әллә аның үз уе бармы? Күңел җепләре әллә Кырымга тартамы? Ихтимал ул үзенең көлһәсен сагына торгандыр. Ир тавышы керер-кермәстә күкрәк төйрләре бүрткән чакта яшь солтаннар, байбәтчәләр өчен кол кызлар, хатыннар сатып алына. Бу көлһәләр дөнья күргән хатыннар, яшь бикәчләр була. 13-15 яшьлек солтаннар өчен бу хатыннар уйнарга иптәш тә, караучы апа да, төннәрен үз куйнына салучы Назбикә дә. Китаплар, дастаннар укып, илаһи мәхәббәт турында хыялланып, тилемсәлек чигенә җиткән үсмер уланнар кайчак үзләреннән күпкә олы шул көлһәләргә гашыйк булалар. Сафа Гәрәй солтанның да бар иде шундый көлһәсе. Сафаның атасы Фатих Гәрәй бәк Юнанстаннан алып кайткан иде ул бикәшне. Фрәнгиз атлы бу яшь хатын Юнанстанга Мисырдан алынган. Мисырга ул әллә каян Фрәнк ягыннан әсир төшкән иде. Фрәнгиз кайчандыр зур түрәнең сөекле хәләле булган диләр. Аталык бәк хатын-кыз затын бик яхшы аңлый. Карап торышка әллә ничибәр түгел иде ул. Юк, гүзәл дип булмас иде аны. Фрәнгиз башка көлһәләрдәй алак-ялак караңгылап хан игътибарын яуларга теләми. Ихтимал, тели дә торгандыр. Ләкин ул теләген сиздермәскә тырыша. Күзгә керми. Әнә шул тыйнаклык аны матурайта. Тыйнаклыкка уранган эчке дәрт игътибарлы күзгә гүзәллек булып күренә иде. Фатих Гәрәй бәк 8 көлһәне бер юлы Сафа Гәрәй солтан бүлмәсенә алып керергә боерды. Үзе, угылы Сафа Гәрәй күзенә чалынмаска тырышып, каядыр чыгып китте. Таныштыру йоласын үтәү аталык талыш вазифасына керә иде.
Тәҗрибәле хатыннар тарафыннан мунчада юындырылган, хуш исле үлән төнәтмәсе белән шайканган, тәннәренә җофар майы сөртелгән, үтәли күренмәле затлы ифәккә төрөнгән, зиннәтле шәшкаплар, алкалар таккан, беләзекләр кигән 8 шибәр бикәшне талыш бәк Сафа янына күндерде. Кызлар керүгә үк, шаршау артындагы мутрипчылар серле көй уйнарга тотынды. Талыш бәк Сафа янына килеп, сак кына әйтте. Теләгәнеңне сайла, солтаным. Жыру жырлаганда, бию биегәндә бак, кайсысы күңелеңә хуш килә. Шул көлиһә синеке булыр. Син 8дән берне генә сайларга хокуклы. Артта әле ир туганнарың бар. Шуны әйтте дә аталык чыгып китте. 8 бикәшнең 8-і дә нәфис иде. Әмма Сафа Солтан Фрәнгизне сайлады. Бигәндә дә, жырлаганда да Фрәнгиз бер генә мәртәбәдә ялгышып та Солтанга күз сирпемәде. Аның күз бәбәкләре озын кирфекләре белән бөтенләй каплаулы иде. Яшь Солтан ушка ушын бәреп мутрипчыларны туктатты. Сез азат, аһәңчеләр, диде Солтан. Сафа Солтан һәр кызны үз янына чакырып, берәм-берәм бүләкләде, кашлы йөзекләр, беләзекләр, муенсалар бирде. Фрәнгизне ул янына да чакырмады, бүләкләмәде дә. Биеп туктагач, кай урында калса, кол хатын һаман бию кыяфәтендә катып тора иде. Әйтерсең лә ул мутрипчыларның янә уйный башлавын көтә. Сафа сандалиннан калкып, үзе Фрәнгиз янына килде. Син, диде Солтан, син кал янымда. Фрәнгиз Сафадан 10 яшькә өлкән иде. Ул инде үз ире Испан баһадиры белән яшәгән, аннан 3 ел Мисырда, хәлифә йортында, соңрак 2 ел Афинәдә зур түрә сараенда торган. Ниһаять, язмыш аны бакча сарайга китереп, Сафа Гәрәй Солтан ихтыярына ташлаган иде. Ул яңа яшь хуҗасына буйсынырга әзер. Аның язмышы шул. Фрәнгизгә мондый хәлләр таныш иде. Хуҗасы рәхимсез булса да, сабыр, миһербанлы булса да, аңа барыбер. Яхшы мөгамәлә булса, рәхмәт, җәбер зулым булса, ул түзәр. Шуңа күрә яшь хатын хафа кичерми, таш кебек хәрәкәтсез, җансыз иде. Ә менә яшь Солтанга бик тә кыен иде. Көлиһәгә ул хуҗа. Һәр бәчә Солтан өйләнгәнче шушы өйрәнеш мәктәбен узарга тиеш. Кайбер яшь солтаннар байбәтчәләр үз яннарына кертелгән хатын өстенә аш бүрдәй ыргылып, аны изеп, шәйнә бетерә икән. Сафа Солтан мондый мажаралар турында өлкәнрәк бәчәләрдән күп хикәятләр ишетте. Ул янә, син каласың, диде. Әллә аңламыйча, әллә яңа хуҗасының ипле, әмма шактый тәләпчән тавышына гаҗәпсенепме, хатын Сафага бакты. Көлиһә Сафа Солтан күзләрендә мәгънә күрде. Ул мәгънә җинси теләкне генә аңлатмый иде. Бу теләк белән рәттән миһербан чаткысы да, җәбер күрмәссең дигән бер ишарә дә, хәтта ялвару да бар иде сыман. Хатын бик яхшы аңлады. Сафа Солтан инде бу эшләр өчен өлгергән, тулган. Аңа хатын куены, хатын кайнары кирәк. Бу җегет инде әллә кайчан хатын назына шумарга хыяллана. Фрәнгизнең күңелендә Сафага карата кызгану хисе уянды. Ир юлына баскан бу үсмергә хәзер ул Фрәнгиз бик тә кирәк. Сафа Гәрәй Солтан яшь хатынның зурайган бәбәкләренә бакты. Ул бәбәкләр Сафаны суыра тарта башлады. Кайсысы алдан кул сузгандыр. Әллә Фрәнгиз, әллә Сафа, әмма аларның кайнар куллары ярты юлда кушылып, бармаклары аралашып, сөякләре агарганчы каты кысылдылар. Сафа кинәт хатын алдына тезләнде. Солтан, Солтан, ярамый, диде хатын. Ләкин Сафа тилергән иде инде. Ул Фрәнгизнең ике аягын тиң кочаклады. Аның борнына җифар исе килеп бәрелде. Канны тилерткеч исе иде җифар исе. Сафа кайнар башын хатынның ике тез арасына тыкты. Солтан, Солтаным, диде Көлиһә. Кем соң монда кол? Кем монда түрә? Көлиһә мәгърур басып, башын артка ташлап, илерүен тыеп, пышылдау аша дәрт кайнарлыгы белән. Солтанкай, диде. Һәм ул кинәт иелеп, Сафаның башын ике тез арасыннан кайрып алгандай кочаклап алды да, иреннәре белән Солтанның иреннәренә үрелде.
Оннан алар бер тән, бер жан булып салмак кына келәмгә аудылар. И язмыш, я тәкъдир, һай кыйсмәт диген. Бәхетле иде бит алар. Яшь солтан да, Көлүһә Фрәнгиз дә бер юлы бәхетле иде. Мөхәммәд Гәрәй хан белән яуга йөргәндә, Сафа солтан Фрәнгизен тизрәк күрер өчен ашкына иде. Оруштан соң бакча сарайга кайтканда, Сафа үзе генә түгел, Сафаның аты Бүс Шыңкар да алгысый, ярсый, яу алайын узып, алга чабарга тырыша иде сыман. Кайтып җиткәч, аты туктап бетмәгән килеш, Сафа Гәрәй солтан ияреннән җиргә сикереп төшә иде дә, үз эшкәрисенә атылып керә иде. Юл йөргән орышларда айкалган тузанлы киемнәрен, көбәсен дә салып тормыйча, кылыч хәнҗәрен бил бавыннан ышкындырырга да онытып, сөйеклесе янына йөгерә иде. Фрәнгизе дә әдәп-сабырлык турында уйламыйча, кара-каршы килеп, үтерердәй итеп кысып кочаклап каршы ала иде аны. Сафаны Казан тәхетенә күндерергә дигән хәбәр булгач, бу шашкан гашыйклар күгендә кара кош пәйда булды. Сафа Гәрәй солтан белән кол хатынның арасы гадәттән тыш якын булуы Кырым түрәләренең берсенә дә ошамый иде. Бигрәк тә Фатих Гәрәй бәкнең күңеле борчулы иде. Кол хатын белән дә, кәнизәкләр белән дә юанырга ярый. Ә чынлап кушылу, никахлашу гайре табигый хәл. Аннан соң Истанбулның да моңа разыйлыгы булмас. Ягъни кол хатын Фрәнгиз Сафа солтанга ияреп Казанга бармаска тиеш иде. Фрәнгиз юкка чыгачак көннән алда алар соң мәртәбә истирахат дәрьясында йөзделәр. Ул көнне Фрәнгиз сәйер булды. Артык назлы иде. Күп теләкле иде. Туймас кебек иреннәрен Сафа иреннәреннән һич тә айыра алмады. Ашыга иде Фрәнгиз. Әйтерсең лә алар мәңгегә аерылалар. Таң алдыннан алар шулай кушылган килеш изерәп киттеләр. Сафа уянганда Фрәнгиз юк иде. Күпме генә эзләсә дә ул сөеклесен таба алмады. Сарайда хәбәр таралды. Көлүһә Фрәнгиз качкан янәсе. Төрле якка атлылар юлланды, кое, базларны тикшерделәр. Качарга һич мөмкин булмаган каладан, сак өстенә сак куелган каладан төнлә ничек качмак кирәк? Сафа Гәрәй солтан шашар дәрәҗәдә иде. Ниһаять, таптылар кол хатынны. Мәетен таптылар. Ул Кырык-Ур каласына менә торган тау сукмагында ята иде. Хансарай тәрәзәсеннән боз өстендәге тәтке шуучыларга, көянтә чиләк күтәреп ярга менеп килүче алсу шәһрәле кызларга карап торганда, Сафа Гәрәй хан да аталык талышта Фрәнгиз турында уйлыйлар иде. Ихтимал аны ташлаганнардыр, дип уйлады Талышбәк. Бу уй телгә төшеп сүзгә әйләнде. Ташлаганнардыр. Нәрсә әйттең, баба? Диде хан. Талыш хатасын аңлап сүзне икенчегә борды. Шуучылар дим, уенны башлаганнар. Тәрәзәдән айырылып хан остазына бакты да: Күңелеңә гөнаһ җыйма, бабам, син әле генә Фрәнгиз турында әйттең, диде. Талыш баба ярамас эш өстендә тотылган сабыйдай ык-мык килеп, ярты юлда төртелеп калды. Сафа дәвам итте. Син шулай уйлыйсың. Алайса әйт, Фрәнгизне кемнәр үтерде? Талыш баба ханны уенчылардан читкәрәк алып китте. Юк, хан, диде Талышбәк. Фрәнгиз үзен үзе ташлагандыр дим. Дөрес, ул үзен үзе үтермәсә дә, аны үтергән булырлар иде. Ни өчен ул үзен үзе үтерергә тиеш иде соң? Фрәнгизне үтерер өчен урга кадәр алып барырга кирәк түгел. Атаң Фатих бәк аны Хаҗи Тархан базарында Кияф каласында шамлыларга сатып җибәрә ала иде. Акчасы да була, кол хатыннан да кутыла. Димәк, ул үзен үзе үтергән, диде хан. Талыш дәшмәде. Аның башы тулы уй иде. Шын күңелдән бу ике гашыйкны кызгана иде ул. Аның көченнән килсә, ул аларны мәңге аермас иде. Яшәсеннәр иде рәхәт чигеп. Аталык Талыш бу хатынга һаман күңелендә бөек бер соклану саклап яши килде. Кайдадыр Испан җирендә Фрәнк патшасының иң улы түрәсенең сөекле хатыны, Гарәп мәмлүгенең җариясе булган, Юнан иленең сараенда Көлүһә булып торган, күпме ир күргән, күпме наз татыган шушы хатын
Сафа гәрәйгә хәтле бер генә нәрсәне, жан мәхәббәтен татымаган булган икән. Ниһаять, ул бәхетнең, рәхәтнең, шын мәхәббәтнең ни икәнен татып, дөньядан китте. Талыш аталык Фрәнгиз өчен сөенеп куйды. Картайып, һич кемгә кирәксез каршык булып яшәгәнче, әнә шулай иртә өзелү әйбәтрәктер дә әле. Сафа Гәрәй хан су ташучы кызларга карап торганда бер хакыйкатьне аңлады. Фрәнгиз аның өчен гомере буе ләззәтле сызлап торучы жан җәрәхәте булып калачак икән. Шөйне чыгарыр өчен шөй кирәк, диде аталык, хәйләкәр елмаеп. Хан талышның тел төбен бик тиз аңлады. Ул ашыгып, «Кыдалагыз», диде. Кыдалавын кыдаларлар, Аллаһка шөкер, кызларга кытлык юк. Әмма Казан ханына кыз димләү ул мәхәббәт эше генә түгел, сәясәт эше, күрше-комшы илләрнең дә эше иде. Бәс, янә диван җыйнарга кирәк иде. Анысын тиз чакырттылар. Алда бер генә мәсьәлә тора иде. Сафа ханны өйләндерү. Җәйге орышта Мәскәүнең куәтле явын әлсерәтеп, кире кайтарып җибәрү җиңү белән бер булса да, Казанның эшләре куанырлык түгел иде. Кымыз эчеп кызарып, буза эчеп бузарып, хатын кышып, кымарып ятарлык түгел иде. Казна сай, корал аз, туплар юк, булган тупларга да дары әзерләрлек осталар юк. Атлы гаскәрдә җитәрлек түгел. Казан ялгыз башы гына кара яуларга каршы тора алмаячак. Бу турыда бөтен дөнья белә. Казан олылары гына белми кебек. Белсәләр дә, бу хәлгә пошынмыйлар сыман. Сирәк җыйнала торган корылтайда, еш чакырыла торган дивани мәҗлесләрдә бары бер мәсләк. Йортны Мәскәүнең кара явыннан саклау булырга тиеш. Сафа ханга кыз димләү эшедә нәкъ шул мәсләктән чыгып башкарылырга тиеш иде. Һәм шулай иттеләр дә. Нугай иленең иң олы түрәсе Юсуф бәкнең кызы Тол Сөембикәне сорап, яучылар юлларга булдылар. Мәгълүмдер ки, яучылап барган кодалар Әмир Юсуфтан да, Сөембикә ягыннан да ризасызлык күрмәде. Сөембикә өчен бу бик зур дәрәҗә шатлык иде. Сафа Гәрәй хан өчен Казан эчендә бу никах бик кулай эш иде. Бер юлы 200 мең кылычлы яу туплый алырлык Әмир Юсуф кебек кайнатаң булу бәләкәй эш түгел ул. Юсуф бәг өчен мәшһүр Казанның улы кодасы булу, көтүпханә эчендә әрәм булып ятучы сөйкле кызының янә дә мәхәббәт баһадир Сафа Гәрәй ханга яшь хатын булуы Аллаһ биргән бәхет иде. Сөембикәнең кабаттан Казанга килен булып төшүе Сафа Гәрәй ханның икенче тапкыр Казан тәхетенә утыру бәйрәме белән бер дәрәҗәдә тантаналы булды. Бикәне дә Казан халкы каршы чыгып алып, хан сарайга кадәр озата барды. Хан бикәне халык бик сагынган иде. Сөембикә дә Казанны бик сагынган иде. Сафа Гәрәй хан улпат ир, күп яуларда катнашкан, күп җиңүләр яулаган бөек баһадир иде. Эш башласа, җене белән эшләр, кылыч алса, җене белән орышыр, күңел ачса, шыны белән бәйрәм ясар. Гашыйк булса, колагыннан гашыйк булып, үлеп сөя торган куәтле шәхес иде ул Сафа Гәрәй хан. Китапларга, тарихка кирип калырлык каһарман булса да, Казанны ныгытуда бихисап куәт сарф итсә дә, мәхәббәттә ул сагышлы булды. Беренче тапкырында көлиһәсе Фрәнгизне үлеп сөйде. Гомер буе аны оныта алмады. Сөймәде түгел Сафа. Беренче хәләле Мәхликәне дә, икенчесе Латифәне дә, Хуркизәне дә, Җидегәнне дә, Мәрьям атлы урыс кызында шит ят итмәде ул. Шәригать кушканча, һәр никахлы хатынын тигез күрде, берсен дә рәнҗетмәде. Җәйләүгә чыкса, һәр берсенә аерым тирмә куеп, аерым куллар, сакчылар биреп, калада торганда аерым йорт салып мул яшәтте. Яудан кайтканда да, базарлардан, шит илләрдән кайтканда да ул хатыннарына тигез бүләк алып кайта. Һәр берсенең күңелен тигез күрә иде. Монысын аеруча сөйкле хатыным дип, калганнарын кимсетми иде. Ихтимал, Фрәнгизе булмаган булса, бәлки ул хатынын артыграк күрер иде. Шын мәхәббәте Фрәнгизе киткәч, ул хатыннарына тигез карый торган булды. Соңрак Фрәнгизен мәңге оныта алмасына һәм аңа тиң башка яр таба алмасына инанган иде ул. Бәс өйләнергә, хатыннарны рәнҗетмәскә, ирлек вазифаларын тигез үтәргә ул нык карар кылды. Хак ул шулай яшәде дә.
Һәр хатыны яшертен генә хан мине генә сөя дип уйлый иде. Бәлки, шул сәбәпледер, Сафаның хатыннары бәхетле, эшләрендә нур һәм җылылык балкый. Барысы да бик мөлаем, яҡты шәһрәле иде. Бишара Мәрьям генә мәрхүмә булды. Менә хәзер ул урында буш түгел, Сафа Гәрәй хан Сөембикәне Мәрьям өйөнә алып кайткан иде. Әммә Сөембикә ханга ипләп кенә әйтте. Хан Солтан, үз йортыма урнаштыршы зинһар, диде. Мәрхүмә Мәрьямның рухы рәнҗүдә булмасын. Сафа Гәрәй хан эштән генә уфтанып куйды. Сөембикәнең үз йорты, үз корган бакчасы барын ничек башыннан чыгарган ул? Туры шунда төшерергә иде ләбаса. Сөембикә шул көнне үк үз йортына күченде. 4 ел күрмәгән өйе, 4 ел күрмәгән бакчасы хуҗабикәсен түземсезлек белән көткән икән. Сафа хан Сөембикәнең өйе әзер булгач, куллар өйне элеккеге хәленә китергәч кенә килде. 5-6 ел шамасы элек тә Сөембикә никахлы ирен куйнына алырга дип шушлай тәфсилләп әзерләнгән иде. Әзерләнүе артыграк булгандыр шул. Аллаһ аны хатын булудан мәхрүм иткән иде. Сафа хан озак көттермәде. Берничә никахта булган ир тол хатынга өйләнгәндә шау-шулы туй уеннары озакка сузылмый ул. Кыз куйнына керү йолалары, ишек бауы 100 алтын, безнең апа 1000 алтыннарда булмый. Туй уеннарын Сафа хан бәлки озаккарак та сузган булыр иде. Әммә Мәскәү яу артыннан яу җибәреп торганда, бәйрәмнәр ясап, көч-куәт сарыф итүне кирәксенмәде. Ярый, хуш. Анысын барысы да аңлар. Ә менә ишек бауына килеп тотынгач, Сафа хан аптырап калды. Ул сак кына тамак кырды, җавап булмады. Катырак тамак кырды, ишек ачылмады. Ул ишекне тартты, әммә ишек бикле иде. Бу юлы эштән мут, шаян тавыш ишетелде. Кем баранда, кем килгән? Сафа Гәрәй хан үзе дә сизмәстән әйтеп салды. Чебеш алырга тилгән, диде. Эштән берничә хатын-кыз бер юлы көлеп куйды. Әкрен генә ишек ачылды. Чебешебез тавык шул, диде ишек ачыгындагы авыз. Бәһәсе дә авыр шул. Хан Солтанга башка чара калмады. Ул янчыгында кесәсендә булган бөтен акчасын, бил хәнҗәрен кызга биреп, ишекне киңрәк ачтырды. Ишек бавы тотучылар юк булды. Хан эшкәригә узды. Кемдер ишеккә келә төшерде. Алар Сөембикә белән икәүдән икәү генә калдылар. Сафа хан сихри дөньяга килеп эләккәнен тойды. Нинди сер бар бу йортта? Хыялдагы җиһанмы бу, әллә саташумы? Сөембикә ефәккә төренеп, идән уртасындагы келәмгә тезләнгән хәлдә башын иеп утыра. Калку җирдә сандык өстендә бугай бердән-бер чырак яна. Икенче якта киң шаршаулы әзер ятак, түрдә әллә кайда ишетелер-ишетелмәс кенә кылкубыз уйный. Кемдер сүзләре аңлашылмый торган җыру җырлый. Җыру түгел бу, җылау. Кыз җылатуга охшаш моң иде. Сөембикә дә җылый иде бугай. Сафага шулай тоелды. Ник җылый бикәш? 13-тәге кыз түгел, 22-дәге тол хатын. Юла кушуынча кияү кәләш икәүдән икәү генә калгач, килен никахлы ирен үзе шишендерергә тиеш тә бит. Әммә Сөембикә кузгалмады. Ул Сафа ханның эшкәригә кергәнен сизми дә, белми дә кебек иде. Ерак эшкәридәге җыр, кубыз авазы әз генә көчәя башлады. Кубызмы кеше тавышы белән җылый, җыручымы кубыз авазына охшатып җырлый, аңларлык түгел иде. Сафа хан кошагын шиште. Чырак ялкыны калтыранып куйды. Сөембикәнең күләгәсе келәм, дивар буйлап биеп алды. Хан күлмәкшән калды. Ул Сөембикә янына чүгәләде. Аннан тезләнде. Бикәшнең йөзен ачты. Әкрен генә үтә күренмәле ефәкне салдырды. Сөембикә башын калкытты. Ул туп-туры Сафа Гәрәйнең күз алмасына бакты. Алар шулай күзгә-күз береккән килеш селкенергә дә куркып тын гына тордылар. Иранбах падишасы Шаддатмы бу? Әллә Бабур падишаһмы? Хыялый Шаддат, хаяти Бабур чалымнары да бар бу кешедә. Ләкин бу Шаддат та, Бабур да, Хумаюн Султан да түгел. Бу алардан да мәһәббәт Сафа Гәрәй хан.
Менә шушы икән бит аның беренче һәм соңгы мәхәббәте, Сафа Гәрәй хан икән, дип уйлады Сөембикә. Сафа хан Сөембикә күзенә карап шуны аңлады. Менә кем Фрәнгизне алыштырыр? Алыштырып кына калмас, бу хатын Фрәнгизне оныттырыр да. Сафа Гәрәй хан бәдәненә тыгыз гайрәт тулганын тойды, әмма ул ашыкмады, кузгалмады. Бу бикәчнең үз кануннары барын Сафа хан тыйымлаган иде инде. Шуңа күрә ул күндәм булырга разый иде. Ярым караңгылыкмы, ерактагы серле көйме, гаҗәеп бер илаһи тәмле исме шулай эчке теләккә моң өсти кабаланмаска куша. Сөембикә шыннан да җылый иде. Ләкин җылау тавышы юк, мышкылдау да юк. Сөембикәнең йөзе тыныч, сабыр, ә күз бәбәкләренә мөлдерәмә булып яшь тулган. Булай да шим кара кирфекләрен, булай да шим кара күз алмалары ялгыз чырак яктысында тагын да кара булып, ук каурыйдай кара булып күренә. Сөембикә Сафа Гәрәй ханның йөзен якыннан күреп гаҗәпсенде. Сафаның күзләре, кирфек торышлары, кашларының ятышлары аныкына, Сөембикәнекенә охшаган икән лабаса. Сафа хан да кәләшенең битенә гаҗәпсенеп, тикшереп бакты. Дөньяда бер-беренә охшаш ир белән хатын очраштыргалый. Андыйларның баласы да үзләренә охшаш туа, хәтта аерып та булмый. Атасына охшаганмы бала, әллә анасынамы? Атасына да, анасына да таш охшаш бала күргәч, күңелләрне куаныч били. Сөембикә белән Сафа Гәрәй ханның уртак баласы һич шиксез икесенә дә охшаячак. Кәләш бикә кияү ханга кирфек тә сирпемичә карый. Күз яшьләре тәгәрәп төшмәсен дип, шулай кирфек кагарга курка бугай ул. Ләкин күз йоммау гына ярдәм итмәячәк. Ул 2 яшь тамчысы дөньяга чыккан инде. Алар кире кирип китә алмаячак. Барыбер яшь бөртекләре тамачак. Сафа хан шулай уйлаган гына иде, Сөембикәнең кирфекләре тилгән канатыдай бер талпынды да, энҗедәй туп түгәрәк күз яше аска тәгәрәде. Ни булды Сафа ханга? Ул үзе дә сизмәстән, аң белән уйлап өлгермәстән 2 кулын сузды. Һәм 2 күз яше ханның кылыч, гөрзи тотып имәнгә әйләнгән ушына тамды. Тамды да бергә кавышып, олы бер тамчы булды. Терекөмеш бөртегедәй тамчы ханның уч сызыклары буйлап ары тәгәрәде. Бире тәгәрәде дә уртада туктап калды. Сөембикә елмаеп, тамчыга имән бармагы белән басты. Сафа Гәрәй хан үзен тыйып тора алмас дәрәҗәгә җитте. Һәм ул үз ушына килеп кунган бармакны кысты. 2 тән буйлап баягы кайнар күз яше йөгереп китте. Сафа Гәрәй ханның кулы бармактан беләккә, беләктән күкрәккә күчкәндә, Сөембикә җиңелчә генә аякланып, ефәкне биленә урады. Шәм янындагы төпсәгә куелган 2 кәсә кымызны алып, янә хан алдына тезләнде. Сөембикә дә, Сафа да үз кәсәсеннән берәр йотым кымыз эчтеләр, аннары кәсәләр алмашынды. Икесе дә кымызны эчеп бетерде. Сөембикә буш кәсәләрне үз урынына илтеп куйды. Әллә юри, әллә шын, Сөембикәнең ахирәтләре чыракка майны шамалап салганмы, бикәч кияү алдына тезләнгәндә генә ялкын пылт итеп сүнде. Йортны дөм караңгылык басты. Шул мәлне үк кубыз тавышы да, җырушы да тынды. Сафа хан караңгыда да Сөембикәне күрә иде. Сөембикәнең кыяфәте күзгә эленеп калганмы, әллә Сафа хан сихри бер халәттәме, ни булса да булгандыр, ул Сөембикәне абашык күрә иде. 2 яңак бер-берсенә якын килде, Сөембикәдән җифар исе килә иде. Гомере буе юксынып эзләгән хатын менә шушы икән. Сөембикә икән. Иртән алар икесе дә уяна алмады. Сафа Гәрәй ханның гомергә бер мәртәбәдә кояш чыкканчы йоклап ятканы булмады. Хатыннары янында кунганда да ул һәр вакыт таң белән торып китә иде. Сафа Гәрәй ханның яшь хатыны янында беренче төн уздырганы, көтүләр чыгып, диван биләр, сарай агалары күптән хан сарайда эш башлап та, ханның Сөембикә куйныннан чыга алмый ятуы турындагы хәбәр бик тиз таралды. Һәм җае чыккан саен сөйләнә торган бер вакыйгага әверелде.
Сөембикәнең жан ахирәтләре үзләре ир куйнында йоклаганмыни, бәхетле иде. Ханны уятырга кирәклеген белсәләр дә, алар бу бәхетне озаккарак сузу өчен ханәкәгә кермәделәр. Иң беренче булып хан уянды. Ул кыймылдауга ханбикә дә баш калкытты. Алар тагын бер тән, бер жан булып байтак яттылар. Кичтән ишек бавы хакына дөнья бәхәсе торырлык хәнҗәрен түләп кергән хан үкенми иде. Сөембикә янына узганнан бирле ике арада бер кәлимә сүз әйтелмәсә дә, бөтен нәрсә аңлашыла ки. Сафагәрәй хан Сөембикәне бөтенләйе белән сөя. Сөембикә өчендә Сафагәрәй хан бердән бер сөекле зат иде. Хансарайга барганда олы бәкләренең йылмайып сәлам биргәннәрен Сафагәрәй хан үзенчә юрады. «Әссәләмә галәйкем, хан ата» диләр. Тел төбендә Зуфаф төннәре хәерле уздымы? Яшь хатын ничегрәк, татлыдыр шул, татлы булмаса булай озак йокламас идең, кебек төрттерү ята иде. Ханның кәефе шул кадәр яхшы иде ки, ул андый төрттерүчеләрне генә кичерерлек киң күңелле иде. Ул тәнендә, теләгендә, зиһенендә унлата куәт артканны сизде. Яз җиткәч, юл төшкәч, кыршак углан Тарун атасы Мөхәммәдиярның алашыгын эзләп Әмәт тауына китте. Кешеләр аның йортын күрсәтеп әйттеләр. «Остаз, күптән монда тормый», диделәр. Кыршак углан җимерелеп бара торган 40 терәүле өйгә карап, Тарун атасының Казан илендә кыйналып яшәвен, үз илендә килмешәк булуын аңлады. «Кайда торасың ул? Кай якларда?» дигән сөаленә ул төгәл җавап ишетмәде. «Әмәт урманында бугай ул», диделәр. «Кайда, кай төшендә торганын бер Аллаһ белә». Әмәт авылын чыгып, кыршак углан 7 җегете белән кешеләр күрсәткән корурманга таба юл алды. Урманга җиткәч, туктап калдылар. Кайсы юлдан китәсен берәү дә белми иде. Кыршак бил бавына кыстырган сорнайын алды. Ул янмас кыз көен уйный башлады. Куәтле сорнай тавышы таудан Кабан күл өстенә, күл өстеннән Карабистә манараларына бәрелеп, хан сарайга барып керде. Урман киекләре, кышкыртлар шомланып тыңлады сорнай тавышын. Янмас кызның авазы агачтан агачка, яфрактан яфракка күчеп, бүре аланындагы шишмә башына салынган ялгыз алашыкка да килеп җитте. Мөхәммәдияр «Колагыма гына ишетеләдер» дип уйлады. Ул сыңар чиләк белән су алып өенә керде. Шуен казанга бераз су салып, казан астын тергезеп җибәрде дә, янә тышка чыкты. Сорнай авазы һаман ишетелә иде. Яхшырак ишетелә. Көй көчәя, көчәйгәннән көчәя бара иде. Мөхәммәдияр тәрәзә кашагысына кыстырган сорнайын алып чыкты. Ул тирән сулыш алды да: «Ишетәм, кыршак улым, сине ишетәм. Син мине ишет» дигәндәй, бар көченә сорнайын кычкыртты. Аннары яхшырак ишетә торган колагын сорнай авазы килгән якка куеп тыңлый башлады. Җавап озак көттермәде. «Ишеттем, атакай» дигәнне аңлата иде бу уен. Карт та, кыршак углан да шулай ара-тирә тавыш бирә-бирә бер-берсенә якыная бардылар. Алар атакай дәрвиш белән кыршак углан карурман уртасында очрашты. Урман бабасын күрүгә җегетләр җиргә кыйылды. Кыршак углан атасына каршы атлады. Атакай дәрвиш шагыйрь Мөхәммәдияр кычагын җәеп аңа таба килә иде. «Балам», диде дәрвиш. «Балам, кылынтаем». Мөхәммәдиярның күз яше сукмакка тәгәрәде. «Атакай», диде кыршак. «Кичерең мине. Казан камалышта чакта эзли чыга алмадым. Хәзер менә бер кавым бушандык». Мөхәммәдияр эчке күкрәк тавышы белән: «Балам, угылым», дип пышылдады. Картның артык сүзе юк иде. Бу ике сүзе «Гафу сорама, мин барында беләм, аңлыйм» дигәне булгандыр шәт. Мәгънәви ата белән мәгънәви бала жан йөрәктән кочаклаштылар. Моннан ничә ел элек Сарайшык каласының Карабистәсе алашыгындагы кочаклашу нинди әрнүле, әчел ләззәтле булса, бу күрешүдә шуңар охшаш иде. Әмма алар икесе дә үзгәргән инде. Атакай дәрвиш бирешкән, карашы элеккедәй ышкынлы түгел.
сүнгән. Кыршак угылан баһадир булган, атасының санай җәясен ул бик җиңел тарта торгандыр. Кыршак угыланның соңгы орыштагы каһарманлыгы карурман уртасындагы ялгыз алашыкка да килеп ирешкән иде. Мөхәммәдияр белде. Кыршак угыланның гаскәр башлыгы икәнлегендә, аның Кырымда чакта ул бәк булганлыгында, Казанга килгәнендә аңа аучылар сөйләде. Мөхәммәдиярның теләге кабул булды. Ятим Кыршак Казан бәге. Кыршакны Нугайдан Хаҗи Тарханга, аннан Бакчасарайга алып барып, Мөхәммәд Гәрәй ханның угыланнар мәктәбенә тапшырып, остаз бик дөрес эшләде. Яшь султаннар әтрафында дәрәҗә алгач, җае чыгуга ук Казанга килергә тиешлеген дә ул теге чакта ук сабый Кыршакка сиздереп куйган иде. Теләкләр, дугалар заяга очмаган, шөкер. Ничек бәхетле ул бүген. Сукмак уртасында мәһабәт баһадир, каһарманлык даны алган аның мәгънәви угылы. Таргын тукымы Кылынтай угылан басып тора. Мөхәммәдияр җегетләрне эшкәригә чакырды. Кыршак угылан карттан кала беренче булып бара иде. Өй баскычына сөялгән кабер ташын күреп, дерт итеп туктап калды. Таш әле эшләнеп бетмәгән. Аңа калку хәрефләр белән ике генә сүз. Мәрхүмә Җәүһәрбикә дип язылган иде. Кыршак угылан алан читенә бакты. Анда ялгыз кабер тора. Кабер өстенә бер-ике үлән шытып чыккан, аяк очында япь-яшь имән туйра үсеп утыра. Димәк, Мөхәммәдияр бабаның карчыгы вафат булган. Атакай дәрвиш аңа мәгънәви уллары Кыршак угылан турында сөйләгәндер. Анакай бер кайчанда үзе тудырмаган, бер кайчанда күрмәгән сөекле угылын өзелеп көткәндер. Кыршак яу яракларын салып, баскычка куйды. Шишмә башында битен кулын юып, кабер янына килде. Тезләнеп, дуга укыды, иелеп, тәгъзим кылып, маңгайын кабер туфрагына тигезде. Ул арада хуҗа чәй өлгертеп булдырга чыкты. Кыршакның нөкәрләре белән бергә мәрхүмә рухына гыйбадәт кылганын күргәч, дәшми торды. Җегетләр аминнан соң аяклангач, ипләп кенә әйтте. 36 ел гомер кичердек. Балабыз булмады. Аллаһ Тәгалә насыйп кыйлмады. Менә Кыршак бердән бер. Хуҗа баба сүзен үзде. Бераз торгач, кинәт үзгәреп: "Әйдәгез, узыгыз. Чәй өлгергән, мәрхәбә", дип кунакларны өйгә алып керде. Урман чәе җегетләргә бик тә тансык иде. Карлыган яфрагы, кура җиләге, җир җиләге, мәтрүшкә катнашкан чәй үзе генә дә татлы вә хуш исле иде. Әмма чәй янына кәрәзле бал да килеп кунгач, чәй эчүе сирәк була торган рәхәтлек вә ләззәткә әверелде. Җегетләр мактый-мактый чәй эчкән арада Мөхәммәдияр менә монаусын Казанга кайткач, бикәчләрегез илә эчәрсез, иншаллаһ, дия вак-вак төенчекләргә кипкән җиләк, шомырт, мәтрүшкә тутырды. Ниһаять, төп сүзгә дә чират җитте. "Атакаем", диде Кыршак угылан. "Чәең өчен олуг рәхмәт. Йомыш шул, атакай. Үзем белән сине Казанга алып китәм. Әнә ат алып килдек. Мин Олыбәкләр күчәсенең Мунча күле урамында торам. Син, атакай, риза булсаң, бергә торырбыз." Күңеле тулыпмы, көтелмәгән бу миһрибанлы тәкъдимне тәфсилләп уйлар өченме, һич кирәге булмаса да, Мөхәммәдияр сәкегә аяк үрә басып, киштәдәге калын-калын китапларны, ушма-ушма каурый каләмнәрне рәтләгән булып йөрде. Кыршакта җегетләрдә сүзсез иде. Хәзер өй хуҗасы ни әйтсә, шул булачак. Китапларны кулы белән сыпыргалап, чыгыбрак торганнарын сак кына эчкәрерәк этеп тигезләгәч, сәке уртасындагы 6 кырлы тәбәнәк өстәлдәге ашык китапка иелде. Бу әле яңа башланган дәфтәр иде. Шуннан ул җегетләр янына табын итәгенә утырып әйтте. "Булмас, улым", диде. "Булмас. Сарайга керүе рәхәт. Сарайдан кулулары ай-һай кыен. Мине ханнар алтын үзәңгеле, көмеш тәңкә тезгән җүгәнле йөрге атларга атландырып, хан капка аша барабаннар кактырып, дандалайлар суктырып, сарайга 2 тапкыр кайтардылар.
3 тапкыр таш атып, йыртык чабылы чикмән кигезеп җәяүләтеп, хайгулап кудылар. Нинди ханнар иде. Мөхәммәд Әмин хан, Шаггали хан, Сахибгәрәй хан. Кичер мине, газиз угылым. Эшләрем көтә. Анаңа башташ ясыйм. Әнә, язасы намам көтә. Нә язарсың, остаз? Диде Нөкәр Рәфис. Кыйса шигырь дигәндә ул тыныч утыра алмый иде. Кыйса да, шигырь дә түгел, уланнар, диде хуҗа. Тарих язам. Казан мәмләкәтенең узмышын, язмышын, ни күрәчәген язам. Кунаклар гаҗәпләнеп, сокланып хуҗага бакты, тәмле чәй дә онытылды. Казан кайный, уланнар. Орыш артыннан орыш булачак. Янгын давыллары Казан өстендә байтак булды. Булачаклары хәтәррәк. Ә без күргәннәр, сез күрәчәкләрне оныклар, торыннар каян белер. Данлы, шанлы тарихыбыз яны бетәчәк. Чәй артыннан остаз кунакларны каклаган куян ите белән сыйлады. Ул арада кыр тавыгы шулпасы да өлгерде. Аннан соң янә чәй эчтеләр. Тәгамга дуга кылып, хуҗага рәхмәтләр укылгач, Кыршак угылан әйтте. Ихтиярың, атакай, әмма мин сине ташламаячагым. Киленең берлә, соңра оныкларың берлә урманыңа еш килербез. Ни өчен бүген үк алып килмәдең? Җегетләр көлемсерәп Кыршакка бакты. Рәфис угылан әйтте. Буйдак әле ул, баба, дуадак, диде. Хуҗа. Әстәгъфируллаһ, диде. Моңарчы буйдакмы? Кыршак. Казаннан үләнәчәгем, дидем, ата. Һәм Казан кызын алачагым. Аллаһ кушса. Әмма бу эштә син кирәк, атакай. Мөхәммәдияр шигәсен кашырга тотынды. Аның башында 100 төрле уй кайнаша иде. Кайсы мирза, кайсы бәкнең кызы аңар кулай булыр. Хафаланма, ата, диде Кыршак. Кыз табылган. Алдан ярәшелмәгән. Кем? Диде хуҗа. Утыш бәкнең энесе Кадыш мирза кызы Шелтәр тутай, диде Кыршак. Кадермәт мирза кызы, диде остаз. Әйбәт кыз. Анасы да бик уңган, зиһенле хатын. Утыш бәктә ирләр ире. Кадышы гына кайтышырак. Аумакай. Аумакай икән бик яхшы, диде Кыршак. Кияүе ягына авар. Алайга ауса бик яхшы булыр иделә. Йөге Булат бәк ягынарак төялгән шул. Мине соң тапкыр сарайдан куганда беренче таш атучы ул булды. Шулай укмыни? Диде Кыршак. Хуҗа янә әйтте. Хәер, аның атасы сиңа нигә? Кызы синеке булгач. Разый булыр микән? Диде угылан. Мөхәммәдияр көлемсерәп куйды. Ханның уң кулы Таргын мирза угылы Кылынтай Кыршак угыланны кияү итәргә хыялланып, тышка чыгарга онытып, дәрья кичеп ята торгандыр әле. Җегетләр иркенләп көлделәр. Син Кыршак бәк, сиңа солтан тутайлар хатынлыкка хас. Атакаем, зинһар, башкыда бул, диде угылан. О-хо-хо, диде хуҗа. Миңа таш атып калган мирза эшеңне бозып куйса, син минем бердән-бер якыным. Зинһар, башыңнан ул ташны бәреп калдыр. Ханның уң ягыннан торган Мөхәммәдиярга кем ишек күрсәтсен? Сарайда тынчу булса, туйлар узгач монда китереп куярмын. Киленең белән безне бал эчәргә чакырырсың. Чыннан да, Кадыш мирзаның баш кода, баш баба булып түрдә утырасы килә иде. Беренче кызы, беренче туй дигәндәй, кияү кешене әйткән дә юк, дөньяны дер селкетеп торучы нәселле Кыршак угылан. Ханның жан сакчысы. Хан яшь, каты куллы, үткен күзле. Әллә тагын 30-40 ел тәхеттә утырыр, кем белә? Кодалашырга кирәктер. Абзасы Утыш бәк тә бу ярашуны бик хуплады. Кадыш мирза Мөхәммәдиярның Кыршак угыланга мәгънәви ата икәнен ишеткәч кенә бераз пошынды. Бу кагаз каргасы араны бозмаса ярый инде, диде.
Әмма көннәрдән бер көнне капка төбендә яхшы атка атланган, затлы киемгә киенгән Мөхәммәдияр остазны күргәч, таш атканына үкенеп куйды. Үкенүе тиз узды. Үкенүне куану алыштырды. Каһарман угылан Кыршак белән Шелтәр тутайның туе туй гына булмады. Мәмләкәт күләмендә олуг бәйрәм булып узды. Туй артыннан туй, уен артыннан уен, җыен артыннан җыен, дуен артыннан дуен гөрләп торды. Кайный торган казан астына утын ташлый торулар күбәйде. Менә шул көннәрдә Мәскәү кенәзе Иван Казанның кашкын сәйите буйырган исеменә ярлык җибәргән. Сафа Гәрәй хан кылычыннан качып далада ятучы бу хаингә язылган ярлыкта Илзаман, Хөсрәү, Габдулла бәкләргә дә мөрәҗәгать бар иде. Әгәр алар бергә оешып Казанга Сафа Гәрәй хан өстенә гаскәр илә барсалар, ул, ягъни Иван, Мәскәү ягыннан йөреп, Казанны бергәләшеп җимереп, Сафа Гәрәй ханны әсир алып, Белоозеро зинданына ябып куяр иде. Бу эштә Мәскәүгә сыенган Казан бәкләре Атабай җитәкләвендә Казан өстенә йөрергә атлыгып торалар икән. Казанның үз эчендә дә андый бәдбәхетләрнең аз түгеллеген Сафа Гәрәй хан белә, ләкин койрыкларын гына тота алмый иде. Казан эчендә Кадыш Мирза белән Шура Нарык иң хәтерләре. Алар белән идарә итүче, аларны котыртучы Гәүһәршад бикә белән Булат бәк ширин икәнлеге дә мәгълүм. Казан өстенә Мәскәүдән дә, эчке дошманнар да бер юлы һөҗүм итәргә карар кылынып, илнең эшләре бик мөшкеләйгән чакта Сафа Гәрәй хан эчендә, Казанның яхшы кешеләре эчендә зур куаныч килде. Сөембикә ир бала тапты. Олы мәхәббәтнең уртак җимеше, ир уланның тууы мөгъҗиза белән бер иде. Сөембикә бәхет эчендә ята. Сафа хан шатлыгын һич яшерә алмый. Хатыннары аңа угыллар табып бирде. Ул ата горурлыгын кичергән ир иде шөкер. Ләкин Сафа хан беренче угыллары туганда әллә ничек битараф булдымысың, булай сөенмәгән иде. Гадәтендә булмаганны Сафа Гәрәй хан бу юлы яңа туган сабыйны күрергә теләде. Ихтимал, бу сылтау гына булгандыр. Ул сөеклесен, Сөембикәне күрергә алгысыган иде. Ул кергәндә Сөембикә сабыен имзә иде. Дөньяга килгәненә тәүлек тә юк, ә улан инде анасының имшәгенә шат ябышкан. Сөембикә ирен күрүгә, бәбәйдән яхшы котылуын әйтергә теләгәндәй, шак кына хан тарафына калкынды да, сагышлы елмаеп кире ятты. Аннан баласына бакты. Аннан янә иренә карады. Күр, атасы. Менә шундый тере тырыш уланың бар, янәсе. Сафа хан елмайды. Карчыклар чырайсыман җыерчык йөзле кып-кызыл жан иясенә хан сөеп карады. Юкса, яңа туган баланы ата кешегә күрсәтергә атлыгып тормыйлар. Ә Сафа хан хатыныннан да, баласыннан да аерыла алмый. Сөембикәне сөйгәнгә бу жан иясенә шулай сөеп карыймы ул? Әллә угыл улан булганга куанамы? Анык кына әйтә алмас иде Сафа Гәрәй хан. Монда бөтенесе бергә, бер камиллектә туплангандыр ахрысы. Сафа Гәрәй хан бәбәй туйы уздырмак булды. Шомлы мөхиттә булды ул туй. Сөембикәсенең баладан котылуы, угылының сау-сәламәт тууы куанычыннан айный алмыйча йөргән арада, Сафа Гәрәй хан күп нәрсәне сизми калды, күрми калды. Туй башланырга 2 сәгать кала ышанычлы кешеләре аңа хәбәр җиткерде. Туйга Булат бәк өйренең кешеләре җиңнәренә пычак тыгып килеп, сабыйны да, Сафаныкыларны да суймакчы булалар икән. Буйырган Сәйид Каһәр күп атлы гаскәр белән дала яктан, Мәскәүдән Шаһ Гали, Атабай рәхбәрлегендә кашкын татарлар вә олы урыс гаскәре йөрәячәклеге дә беленде. Мәскәү гаскәре 10-15 көндә килеп җитәчәк. Вакыт бар әле. Шуңа күрә хан туйны күчермәскә булды. Мәҗлескә күбрәк ышанычлы кешеләрне чакырып, бу өйрне җиңеп, дошман явына каршы чыгарлык гаскәр тәртип итәргә була әле. Казанның атаклы мулласы Кыл Шәриф остаз Сафа Гәрәй хан угылына Үтәмеш дип исем кушты. Үтәмеш Гәрәй Солтан аның тулы аты булды. Алдан килешенгәнчә, Кыл Шәриф 3нче тапкыр сабый колагына Үтәмеш дип әйткәч тә, Сафаның ышанычлы кешеләре корал чыгарып сатлыкларга ташланырга, Сафа Гәрәй хан баланы алып тозактан ышкынырга тиеш иде. Әмма дошман
хәйләлерәк булып чыкты. Үтәмеш дип беренче әйтүгә үк мәҗлес бозылды. Яман кешеләр фетнәбиләр җиңнәреннән хәнҗәр чыгарып, Сафа кешеләрен суя башлады. Ул арада Кыршак угланның шыршау артына пыстырып куелган 50ләп җегете кулларына икешәр кылыч тотып, табын ягына чыкты. Кылычлар яшен тизлеге белән фетнәчеләрне турарга тотынды. Сафа Гәрәй хан баласын күтәреп, үзен саклаучылар белән Сөембикә йортына йөгерде. Үтәмеш Гәрәй солтанның исем туенда кымыз, бал, буза урынына гөрләп мөселман каны акты. Кылшариф мулла ике кулын сузып, суешучыларга карап, илрә, кычкыра ялвара иде. Мөселманнар! Мөселманнар! Аллаһтан куркыгыз! Туктагыз! Ходай хакы өчен туктагыз! Мөселман канын мөселман агызы шарам! Дип җылый-җылый йөгереп йөрде. Аны берәү дә ишетми, берәү дә тыңламый иде. Хәтта Аллаһ исеме дә суешчыларга тәэсир итмәде. Бу канлы туйда Кырым, Нугай җегетләренең бик азы исән калды. Исәннәре дә авыр җәрәхәтле, кайсының күзе чабык, кайсының кулы киселгән иде. Суеш башлануга Булатбәк юк булды. Ул нәҗеснең өйрө дә шактый кырылды. Ихтимал, чыгып качмаса, Булатбәк үзе дә исән калмас иде. Суеш тына төшкәч, Кыршак җегетләре белән ат араннарына таба йөгерде. Атларны туй башланганчы ук иярләп куйганнар иде. Сафа Гәрәй хан хатыннарын, балаларын, якыннарын алып, арттан куа килүчеләр белән урыша-урыша Болгар капкасыннан чыгып чапты. Кемдер Сафаны тагын Булатбәккә сатты. Дошманнар алданрак кузгалды. Шул ике мизгел дошман файдасына булды. Язмыш тәкъдир кыйсмәт дулкыннары Сөембикәне, Сафа ханны икенче тапкыр Казан каласыннан куды. Арттан гаскәр чыгачагына шик юк иде, шуңа күрә Кыршак углан элекке юлдан китмәде. Бишараларны ул, әйләнеш булса да, лаеш кичүенә борды. Кичүдә ышанычлы каравыл Нугайлар тора иде. Алар да кашакларга кушылды. Байтак шапкач кына кунышка туктадылар. Күп шатыр корырга ярамый иде. Хан өчен бер тирмә, балалар хатыннар өчен икенче тирмә кордылар да, калганнар сакта, ушак янына утырып, таң аттырдылар. Ханыкаем, диде Сөембикә. Иң яхшысы атам йортына кайту булыр. Бу яктан Нугайга юл туры. Дөрес әйтә ул Сөембикә. Сарайшыкка барып, кайнатасы Әмир Юсуфка гаскәрең бир, мин Казанны кайтарым, дияр. Таң беленгәндә, кечкенә караван юлда иде инде. Кызыл кәсә. Шах Гали хан Казан тәхетендә бу юлуда озак утыра алмады. Ул икенче тапкыр Казаннан куылды. Сафа Гәрәй хан Нугайдан, Кырымнан көчле гаскәр туплап, яна Казанга кайтты. Аның өчен капкалар ачык иде. Шулай итеп, Сафа Гәрәй хан 3нче кат үз урынына Казан тәхетенә кайтты. Бу гаит кич иде. Авыз ачып, сәхәр ашап, мунчада чайканып чыккач, төн уртасында бар җиргә сак куйдырып, ул диван мәҗлесен чакырды. Бу вакыйга тарих 953 сәнәдә 1546 елда булды. Сафа Гәрәй хан кеше яшьтән үк миһербанлы булып үсте. Рәхимсез, кансыз хакимнәрне ул сөймәде. Риваятлар тыңлап, тарих китаплары укып ул гаҗәпкә кала иде дә, кеше мәйетләре өстенә корылган һәр мәмләкәт үлемгә дучар. Ни өчен түрәләр, хакимнәр шуны аңламый, һаман тарих хаталарын кабатлый дип уйлый иде. Мәгънәсезгә кан кую, кардәш башын чаптыру, диндәшне сәбәпсез үтерү татар тарихында аз түгел. Дистәләгән бер туган кардәшләрен кырып, җаллат Бирдебәк ни нәрсәгә иреште соң? Ил өчендә, үзе өчендә ул һич нинди файда эшләмәде. Бу суеш нәтиҗәсез мәгънәсез кан куюга гына булды. Нәтиҗәсе булды булуын.
Шуннан соң Улуг Урда Жуши мәмләкәте мантый алмады. Сафа Гәрәй хан күп уйлады Бирдебәк җаллат турында. Бер ничек тә аның канлы фәгалиятенә аклау таба алмады. Көнләшү, тәхет өчен көрәш, туганнарыңны юк итү кебек мантыйк, хәтәр кансызлыкны аңлата алмый иде. Көннәрдән бер көнне ул моның асылына төшенде. Бирде хан акылга зәгыйф булган, ул рухи хасталыкта яшәгән лабаса. Замандашлары бу хакта белмәгән генә. Тышкы кыяфәте аның башкалардан аерылмаган, ә рухында, зиһенендә хасталык булган. Ул шикләнү хасталыгы, курку хасталыгы белән авырган. Шуңа күрә ул һәр туганыннан шикләнгән, аның тәхетен тартып алырга астыртын эш кыралар дип туктаусыз уйланган. Һәр шикле карашлы кешене ул астырган, кистергән. Яхшы, миһербанлы түрәләрнең дә хәле мактанырлык түгел. Андыйларны булгап-булгап тәхеттән шигәннәр. Бәс ничек, нинди ысул белән идарә кылырга соң? Булат бәк нинди генә мәкерле эшләр йөртмәде, ил өчен нинди генә зарар кылмады. Атабай бәкнең Сафа ханга гына түгел, Казан халкына никадәр зыян зәхмәт ташыганын хисапка алырлык түгел. Буйырган Сәйид илгә генә түгел, бөтен әһли исламга кара якты. Моның өчен аларны асарга, кисәргә, мәйетләрен этләргә ташларга иде дә. Шах Гали Мокыт ничә тапкыр кулга төште, аз-кич тыкымын кырыт иде. Илне, Казанны сатучы шушы хаиннарны ничек җир күтәрә дә, ни өчен алар җәзасыз кала, ни өчен халык дәшми? Югыйсә беләләр бит, күрәләр бит кем илне, кем динне таратканын. Теге юлы киң күңелле булам дип Сафа хан Шах Гали мөртәтне һич җәзасыз иреккә җибәрде. Бу юлы кашырды. Атабай мөрдарны дарга элеп куясы урынга Нугайга юллап Мәскәүгә кашырды. Сафа хан алар кулына төшсә, ни кылырлар иде икән? Җибәрерләр иде микән? Каршы торса, шундук үтерерләр, карусыз булса бәйләп Мәскәүгә озатырлар иде. Мәскәү аны нишләтер иде? Шуқынганнарны исән калдырып, шуқынырга теләмәгәннәрне Мәскәүнең мәркәзи мәйданында бәйрәм ясап, халык җыеп, башларын чаптыра Мәскәү. Бәс, диде Сафа Гәрәй хан, җибемәскә кирәк. Хаиннәргә кансыз булу лазым. Дусларга миһербан сакларга бурычлымын. Сафа Гәрәй хан Казаннан качып китүгә, бөтен мөселман илләре Казаннан йөз чиергән иде. Кунакка йөришмәс, базарга сәүдәгәрләр җибәрмәс булып, Казанның эшләре яманнан да яманракка әйләнде. Халык үз малын кирәк-яракка алыштыра алмый, сәүдә тукталган, базардан керем юк. Кишүләр, күперләрдән файда юк, кәрваннар йөрми. Казан ханлыгы бичара икътисади абулкада, хәерчелек, керемсезлек камалышында калган иде. Шуңа күрә Сафа хан бөтен сәясәт эшләрен, шәһәрне ныгыту, гаскәр мәшәкатьләрен үз өстенә алды. Астыртын эш йөртүчеләрне фаш итү фәгалиятен Кыршак угыланга тапшырды. Шәһәрне матурлау, гөлбакча ясау вә китапханә мәшәкатьләрен сөекле хатыны Сөембикәгә йөкләде. Дөресрәге, Сөембикә бу эшләрне үзе сорап алды. Сөембикәнең иң бәхетле көннәре иде бу. Аның күңел күгендә кара кыш түгел, Хумай кышы, бәхет бөркете очып йөри. Ул ханбикә, аның үз шаддады Сафа Гәрәй ханы бар. Ул хыялындагы Иранбахны үзе төзи. Казан халкы ул бакчаны күптән Сөембах дип йөртә икән инде. Ләкин Сөембикә ул бакчага Багый Сафа, ягъни Сафа бакчасы дип исем кушты. Хан сарай китапханәсендә Сөембикә китапханәсе дип исемләгәннәр. Сөембикә өчен бу олы куаныч иде. Сөембахны кору эшен Сөембикә иң изге кылмышларның берсе саный. Һәр адәм үз гомерендә 3 агач утыртырга бурычлы, ди ул. Үзе өчен, атасы өчен, баласы өчен. Ул агачлар киләчәктә урман булыр, дигән. Сөембикә уенчак фикер белән әйтеп куйды. Бу бакчаны мин эшебез өчен корам. Сафам өчен, үзем өчен, Үтәмеш солтан өчен. Сөембикә Бабур падишах бакчаларыннан алып кайткан җиләк-җимеш, гөлчәчәк орлыкларын сарайчык бакчасына чәчеп үстергән иде инде.
Шул орлыкларын сөйімбақ түтәлләренә дә утыртты. Кырыс табигатьле, озын кышлы Идел ягында үсәрмесең ул гөлләр, юкмы? Ихтимал, кайберләре бу якка ияләшер. Сөембикә үзе дә кайнар дала баласы бит. Шулай да Казанга тиз күнекте. Тун толыплар, киз итекләр, төлке бүрекләр, куян бияләйләр аңа жылы рәхәтлеге генә түгел, жан ләззәте дә бирә. Чөнки ул үзен шушы як баласы дип саный. Анасы Казанның мәшһүр бәге Мәхмүд Хаҗи кызы булганга гына түгел, беренче ире дә, икенчесе дә Казан ханы булган сәбәпле дә түгел, аны хатын иткән кала, аны ана иткән туфрак, Казан иле булганы өчен ул үзен шушы җир баласы хисаплый. Шуңа күрә ул жаны тәне белән шушы туфрак өчен көрәшәчәк. Шушы туфракта гөлбакча үстерәчәк. Һәм гүрем шушы туфракта булса иде илаһым, җасадымны шушы җир куйнына тапшыргыл дип көн-төн ялварачак. Аның васыяты күптән әзер. Нәзер итеп язылган. Гәүдәм Казан туфрагында булсын. Кәрванчыларга, Һиндстанга, Кытайга йөрүчеләргә ул күп итеп тутый кошлар алып кайтырга, сайрар кошлар сатып алырга кушты. Шулай итеп, Сөембах эчендә моңарчы бу якларда күренмәгән сәер матур кошлар пәйда булды. Сөембах ширемнәрендә таҗлы торналар, аппак шеләннәр, Салават күпере кебек аллы-гөлле койрыклы тавислар мәгърур атлап йөри. 100 төрле тутый кошлар агач ботакларында кукраеп утыра. Арыкларда әллә нинди төрле алтын балыклар йөзә. Бихисап матур кошлар сайрый. Сөембахның даны тиз таралды. Гүзәл бакчаны карарга дип Казан халкы гына түгел, авыл халкы да килә. Ерактан йөргән кәрванчылар да, илчеләр дә, Сөембахны багар өчен генә юлга чыккан мусафирлар да анда тулып ята. Бакчага керү шартлары капкага кадакланган. Сөембахта сөйләшмәскә, яман уй уйламаска, чәчәкләр, гөлләрне өзмәскә, кош-кортларны куркытмаска, сукмаклар буйлап йөгермәскә, арык күлләргә чүп ташламаска киңәшебез. Колакларыгыз кош сайравын дин, күзләрегез чәчәк вә кошлар матурлыгын дин, бурыныгыз хуш исләрдән тыныч ләззәт алсын. Тәнегезгә сихәт булып ятсын. Амин. Сөембахта тын гына, салмак кына истирахат кылучыларга читтән карап торсаң, сәер хәләт кичерерсең. Бу бакча адәмнәрнең рухын тазартыр өчен яратылган. Яман теләкләрне оныттырыр өчен корылган. Сихри бакча ялгызы гына да сихрле күренә. Бакчага адәмнәр кирип, салмак кына тавыш-тынсыз йөри башлагач, бакча бөтенләй үзгәрә. Аның сихрилеге арта. Әйтерсең лә, Сөембах эчендә илаһи бер кодрәт иясе бар. Һәм шул кодрәт иясе адәмнәрне күреп, ишетеп тора. Хәтта яман уйларында беләдер кебек. Бакчаны тамаша кылырга килгәннәр арасында капкага кермичә кайтып китүчеләр дә аз түгел. Яман теләкләрен әлеге кодрәт иясе сизмәсен диптер ахрысы, алар бакчага керергә шүрлиләр. Бакча үстерергә каршы булган, казнадан акча бирмәскә кыр талашкан бәкләр дә бөтен гаиләсе туган тумачасын ияртеп, һәр җомга өйләдән соң Сөембахка килә. Ханбикә андыйларга: сез менә шушы бакчаны булдырмаска тырыштыгыз. Үзегез истирахат кылырга гелән шушы бакчага йөрисез, дип әйтмәде. Онытканга салышты. Ул килгәннәрнең бөтенесендә ачык йөз белән каршы ала, бакчага алып керә, пышылдап кына кайсы гөлнең, кайсы кошның кайсы илдән кайтарылганын сөйли. Сөембахка бары 3 кеше йөрмәде. Булатбәк Ширин, аның хатыны Гәүһәр Шатбикә һәм Буйырган Сәйет. Бер көнне Сафа Гәрәй хан Сөембикәгә әйтте. «Карыйшыгым», диде. «Сөембахта рәхбәрлек кылу ханбикәше түгелдер. Кайсы гөлнең кайдан кайтканлыгы хакында ахирәтләрең дә сөйли ала». Сөембикә иренә чәй ясый иде. Кәсәне биргәндә ул ханга бакты. Хан күзендә усаллык юк иде. Димәк, бу сүзләрен ул тыяр өчен түгел, киңәш буларак әйткән. Бикә сизелер-сизелмәс кенә баш иеп, иренә чәй салынган кәсәне тапшырды да әйтте. «Син тәхетеңдә, хаким, мин бакчамда», диде.
Шуннан соң матур җәй көннәрендә чит ил кунакларын алар бакчада икәүләп кабул итә башладылар. Гаҗәеп гүзәл иде ул көннәр. Сөембактан канәгатьсез чыккан адәм булмады. Кырчак углан үз эшен коры тотты. Электән гаепләре билгеле булган сатлык бәкләрне ул берәм-берәм фаш итеп зинданга яба башлады. Кулга алынган бәһү бәк, кадыш бәк, мәлгун чуракай бәкләргә үлем җәзасы чыгарылып, аларны таңда асарга дип торганда, чуракай бөтен нәселе руы белән Мәскәүгә качып киткән булып чыкты. Шураныклар белән ата хаиннәр бер тимер алка күлмәккә бөтен илне, бер ут чагарга бөтен әһли исламны сатып җибәрергә әзер кылыш, терек кугыл, борнаш бәкләр һәм тагын 70тән артык бәк йорты тамыры белән Мәскәү ягына киткән иде. Кулга алынасы шул төндә буйырган Сәйид тагын далага качты. Тотылган хаиннарга хөкем кырыс булды. Йортны саткан мөртәтләр, динне саткан имансызлар, малны озаткан җаһилләргә үлем җәзасы бирелде. Бу канлы фәгалият башкаларга сабак булсын дигән максаттан чыгып эшләнде. Һәм тәэсире бик каты иде. Әмма хуҗасы кулыннан сөяк көткән эт өйрө кебек яшәүче Мирза Рифәт, Мөхәммәди, Мирза Пулат, Солтан бәкләр, Харис бакшылар, кашкын татарлар Мәскәүдә Казан өчен корткыш эшләр башкара. Мәскәү баярларына Казанның бөтен серен сата. Башкаларны да Сафагәрәй ханга каршы котырта, фитнә әзерли иде. Алар Сөембикә һәм башка дәүләт кешеләре турында әхлактан түбән сүзләр тарата. Каргап каргыш төшмәстәй, янап нәфрәт төкәнмәстәй бу хаиннәр әхлакның аргы ягына чыгып, адәми зат, мөслим икәнлекләрен онытырдай сәрхүшкә әверелгән бәндәләр иде. Шушы өер тау ягы ширмешләренә илчелек булып йөреп, Иваннан олы бүләкләр алып барып, Иван патша Казанны җиңсә, сездән мөстәкыйль дәүләт ясаячак. Әгәр дә сез Мәскәү ягыннан Казанга каршы орышсагыз, Иван сезне алтынга күмәчәк. Риза булмасагыз, Мәскәү гаскәре Казанга түгел, сезгә йөрер, дип котырталар. Һәм тау ягыныкылар Мәскәү ягыннан Казанга яу булып барырга ант итә. Ширмеш гаскәре белән бергә йөргәндә Казанны тамам җимерәчәгенә Иван бик нык инанган иде. Бу турыда ул хәтта баярлары алдында кычкырып ук әйтте. Ходай миңа 17 яшь тулган елны, 17 яшь тулган айда, 17 яшь тулган көндә татарларны җиңү багышлаячак. Төшемдә фәрештәләр миңа шулай диде. Ләкин Аллаһ Иванга түгел, Сафагәрәй ханга рәхимле булды шөкер. Аллаһы Тәгалә кодрәте илә мөселманнарның җанын тәнен саклар өчендер ахрысы, бу җәй бик коры килде. Сулыклар кибеп бетте. Елгаларда су кимеде. Яуга чыккан көймәләр сайыккан елга төбенә утырып калды. Бик күп җәзалар, үлемнәр вә югалтулар илә Мәскәү ширмеш гаскәре чигенергә мәҗбүр булды. Сугышсыз гына җиңелеп, Иван Мәскәүгә кайтып егылды. Бу мәсхәрәдән соң Иван патша суынырга, уйланырга тиеш иде. Һич югында 1-2 ел хәл алырга кирәк иде. Әмма Иванның кире холкы алай эшли алмаячак иде шул. Тешләргә теләсә, тешләп үч алырга өйрәнеп үскән усал Иван иде ул. Тешли алмаса, җиңә алмаса, үз бармагын шәйнәп елый торган Иван ул. Көче җитмәсә дә, тырнаша торган Иван ул. Астан үч ала торган Иван ул. Сайга утырып хур булганына ул әллә кемнәрне гаепләп үлем җәзасы бирде. Әйтерсең лә яңгыр яумаганга алар көймәчеләр гаепле. Ярты ел узар-узмастан Иван кыш уртасында гаскәр тупларга боерды. Аңа әйтеп карадылар, кыш өсте яу өчен яраксыз диделәр, язны көтик диделәр. Юк, холыксыз Иван үзенекен итте. Һиҗрәттән соңра 955-тә 1548 елда, Мәймун елында Иван Васильевич тагы да күбрәк гаскәр, бик күп туплар вә утчагар мылтыклар илә Казанга баскынлык явы белән кузгалып китте. Элек Казан юлы өстендә ширмеш җәяшеләре урман эченнән чыгып, ук атып, туп тартучы атларны, сугышчыларны үтереп, Мәскәү гаскәренә бик күп комачау кыла иделәр. Бу юлы ширмешләр урыска кушылып, Казанга яу булып йөрде.
Шул сәбәпле Мәскәү гаскәре тоткарлыксыз бик тиз Казанга килеп җитте. Ләкин Иделне кичкәндә кинәт көн сындырып җепшек кар ява башлады. Кар яңгырга әйләнеп, өстенә туш чыкты да, боз түшәк кебек көпшәкләнде. Иванга яки чигенергә, яки Иделне кичмичә генә көн суытканны көтәргә кирәк иде. Аңа шулай киңәш иттеләр дә, ләкин кире Иван боз өстендәге су аша Иделне кичәргә боерды. Гаскәрнең бер башы Идел уртасына җиткәч, боз шартлап ярылды да, күз алдында бик күп туплар, атлар, кешеләр су астына китте. Гаскәр эчендә каушау, өметсезлек таралды. Киез итеклеләр дә, шабата кигәннәр дә бил тиңентен бозлы суда йөреп, үпкәләре шешеп ширли башлады. Иделне кичү турында уйларга да мөмкин түгел иде. Иван чарасыз калды. Ул бармакларын шәйни-шәйни, үзен-үзе кыйный-кыйный үкереп җылый, гаепле санаганнарны шундук аттыра иде. Иделне кичәчәген белгәч, Сафа Гәрәй хан гаскәре белән Иванның явын сагалап торды. Боз ярылганчы чыгып калганнарны әсир алып, Сафа Гәрәй хан Казанга юллады. Иван гаскәрен алып кирегә борылды. Чигенеп кайтканда да ул бик күп сугышчысын югалтты. Иван мең бәләләр белән Түбән Новгородка кайтып егылды. Аллаһ Тәгалә бу юлы да дошманнарының истәгенә каршы килде. Үз мөселманнарына ярдәм кыйлды, шөкер, диде Сөембикә. Иван икенче тапкыр сугышсыз-орышсыз мәсхәрәле җиңелүне кичерә алмыйча үкереп төннәр уздырды. Казанны алу, татарларны изү теләге аның күзен дә, аңын да томалаган иде. Ул һич кемнең киңәшен тыңламый, тыңласа да ишетми. Туплар, атлар, гаскәр! Дип бер туктаусыз тәкрарлый иде. Бер ай эчендә 100 меңлек гаскәр, җитәрлек дары, мылтык, 200 туп әзер булсын. Шашкан патша Иванга берәү дә каршы килмәде. Баярлар тавышсыз гына яңа яу әзерли башлады. Бер ай булды дигәндә, гаскәр әзер иде. Бу юлы Иван үзе Казанга йөрмичә, гаскәрен Дмитрий Бельский Шах Гали рәхбәрлегенә тапшырып, Мәскәүдә калды. Шулай итеп, шул ук елның кышкы шилләсендә Мәскәүдән Казанга бик зур кара яу китте. Яу якынайганын белгәч, дошманны Казанга якын җибәрмәү нияте илә Сафа Гәрәй хан үз гаскәре белән кара яуга каршы чыкты. Казан яуын күргәч, Бельский белән Шах Гали куркып Мәскәүгә кайтып китте. Бу җиңелүдә Иванны ярсытты. Ул җиңелгән саен усаллана гына бара иде. Акыллы баярлар, динчеләр Иванны Казан өстенә йөрмәскә үгетләп карадылар. Шуннан соң Иван бераз сабырлана төшкән кебек булды. Ләкин ул Казанны җимерү, мөселманнарны тәмам кырып бетерү уеннан кайтмады. Бу максатка ирешү өчен мондый яулар гына җитмәсен ул ниһаять аңлады. Иван башка юл сайлады. Әгәр дә Шах Гали кебек күндәм бәндә Казан ханы булса, бар да бик һәйбәт килеп чыгар иде. Шах Гали үз исәнлеге, үз рәхәте өчен Казан илен генә түгел, мөмкинлек чыкса, бөтен ислам мәмләкәтләрен кышкыртып аңа сатар иде. Сафа Гәрәй хан тәхеттә булганда, Казан бер кайчанда Мәскәүгә буйсынмаячак. Сафа Казанның соңгы ханнары арасында иң усалы, иң батыры, каты рухлысы иде. Сафа Гәрәй хан үзенә үзе гаҗәпсенә башлады. Үзгәрде ул Сөембикәгә өйләнгәч. Аның кырыслыгы кимеде. Ә Сөембикә угыл тапкач, ханның күңеле бөтенләй нечкәрде сыман. Угыллары Мөбәрәк белән бүләкне ул шит күрмәде. Үз итте. Сирәк кенә булса да тезенә утыртып сөйгәләде. Шуны ул балаларымны сөям дип уйлый иде. Матур батыр булып үсеп килүче уланнарына карап, ул алмаш үсә, тәхет варислары өлгерә дип куана иде. Мөбәрәк анасыннан ятим калгангамы юашрак үсә. Бүләк угылы шая, үткен, хөкемдар булырга ярата. Мөбәрәкне юашлыгына күрә, бүләкне шаялыгы өчен сөя бугай ул. Әмма Үтәмеш угылына булган мөнәсәбәт бөтенләй үзгә иде. Туган көненнән алып, ул аны үтә якын күрде. Яқуб Сәүши төпшеге Юсуфны сәүгән кеби, Сафада Үтәмешен артык сөя бугай.
Анасы Сөембикәне өзелеп сөйгәнгә, угылын шулай яратамы ул? Сөембикәнең үтәмешкә булган мәхәббәте дә уртача гына түгел. Һәр ана баласын өзелеп сөядер, әмма Сөембикәгә бу баланы Аллаһ Тәгалә соңлап бирде. 30 яшьтә генә тапкан бала бигрәк тә кадерле була ахрысы. Кысыр ир белән яшәп тә тол калып, шулай таза сәламәт килеш, аяк өсте коры бүләрмен дип ниятләгәндә, янә Хумай кошы килеп, Сөембикәне бәхет басты. Аллаһ аңа таза ир бирде. Әмма Сөембикә бу иреннән дә озак кына балага узмады. Караучылар, гайбәтчеләр төрлечә юрады аның кысырлыгын. Янәсе, 18 яшенә чаклы иярдән төшмәгән кыз бала таба алмый икән диделәр. Инде өмет өзелде дигәндә генә, Ходай аңа олан бирде. Балага узганын белгәч, Сөембикә куанычыннан шаша язды. Бу 3 жан иясе Сафа Гәрәй хан, Сөембикә ханша, аларның уртак угылы Үтәмеш Гәрәй солтан бергә туры килгәндә бигрәк тә бәхетле булалар. Миһербанлы әдәм шул өчәүгә караса, үзенә бәхет ингән сыман сизә. Гүзәлләр гүзәле ана, мәхәббәт каһарман ата, атасына да, анасына да охшаган таза матур ир улан кемне генә сөендермәс икән. Мәкерле, көнчел бәндә бу өчәүгә бакса, кара көя, чырае сытыла. Андыйлар шул камиллекне җимерергә ният кыра башлый. Нишләп әле алар гына бәхетле? Әни өчен мин бәхетсез дигән уй андый бәндәнең бәгырен тырный. Шундыйларның берсе Булатбәк Ширин иде. Сафа Гәрәй ханның Зөннар атлы кылы бар иде. Ул тарих 936-да, 1530 елда Юлбарыс елында булган Казан сугышында әсир төшкән урыс җегете иде. Кылшариф мулла әсир җегеткә Зөннар дигән ат кушты. Ул тулысы белән исламны кабул итеп, мөселманча яши башлады. Әллә ничек ягымлы иде ул әсир җегет Зөннар. Игътибарны гел үзенә тартып тора иде. Эштә дә бик җитез, урыс димәссең, татарча теле дә йөгерек. Көн сайын тәһарәт алып, мәчеткә намаз укырга йөри. Гаҗәеп кыл булып чыкты ул. Мөселманга кыл булмас дип, Зөннар исламга күчкән икән, кыл булудан туктый дип, Зөннар өстеннән кыл кушаматын алдылар. Ата-анасы ачлыктан үлеп, ятим үскән бала икән бичара. Каравылда йоклап киткән өчен аны үлемгә хөкем иткәннәр. Бу гаебен юар өчен ул орышта батырлык илә сугышырга тиеш булган. Әмма тагын аның гаебе аркасында 2 кенәз воеводаны татарлар арттан килеп үтергәннәр. Урыс ыстанына кайтса, аны 2 тапкыр асачак булганнар. Бәс ул бик рәхәтләнеп Казан ягына чыга да исламны кабул итә. Менә шулай тора бара бу чая җегет Сафа Гәрәй ханның хезмәтчесе булып китте. Зөннар башта араннар тирәсендә уралды, ат караучылар ни кушса, шуларны үтәп, ышаныч казанды. Ара-тирә Зөннарга олырак эшләрдә йөкли башладылар. Аны хан мәчетнең капкачысы итеп куйдылар. Бу эшне дә ул җиренә җиткереп эшләде. Кылшариф остаз Зөннарны хан мәчет имырчысы итте. Урыстан мөслим булган Зөннар ис китәрлек һәвәслек илә Коръән ятлый башлады. Мәгънәсенә төшенмичә алга ашыкмады һәм гаҗәеп матур моңлы мәкам илә сүрәләр укырга өйрәнде. Кылшариф остаз тагын бер нәрсә сизде. Зөннар башкалар кебек мие тинтерәгәнче ятламый, аятлар, сүрәләрнең мәгънәсен эзли. Остазын аптырашта калдырып, кайбер гыйбарәләрне үзенчә шәрехләргә маташа, башка мәгънә таба иде. Зөннар дин дәресләреннән тыш тел күнегүләре вакытында үзеннән күп укыган шәкертләрне генә түгел, мулла булыр дәрәҗәгә җиткән пишкадәмнәрне дә узып, төркичә шигъри сатырлар язарга тотынды. Язу бакшы өслүбендә дә маһир җегет, иң оста хаттатларны да гаҗәпкә калдырды. Дивани өслүбтә дә, сүлес вә насих тәглик өслүбендә дә ул җиңел, оста яза иде. Бираздан Зөннарны китап күчерүче хаттатлар мәктәбенә урнаштырдылар. Сафа Гәрәй хан бу әсир җегетнең үсешен күзәтеп, әледән-әле тикшерә торды һәм орышта кыюлыгын күрер өчен аны Муром явына алды. Зөннар Сафа Гәрәй ханның уң кулында орышты. Мәскәү ягыннан орышучы Шах Гали гаскәренә каршы җен урынына сугышучы кешеләрнең берсе Зөннар булды.
Байтак дошманны кырып, Зөннар үзе җәрәхәтсез калды. Гәрәй хан аннан бик канәгать иде. Бу батырлык өчен Сафа хан аңа үз кылычларының берсен бүләк итте. Шушы вакыйгадан соң кафирдан мөселман булган бу әсир урта кальга эчендә хан сарайга якын хөҗрәләрнең берсендә яши башлады. Дөньялар булганып, Сафа Гәрәй хан Казанны ташлап качканда, Зөннар бар булган мөлкәтен, кәгазь, каләм, кара савыты, 2-3 китабын төйнәп, тугры кылычын тотып, хан янына килде. «Ханкай», диде ул, «мин синнән калмыйм. Без рәхәт сәфәренә чыкмыйбыз», диде хан. Зөннар әйтте, «Монда калсам мине үтерәчәкләр. Шах Гали ханга яки Иванга бәйләп озатачаклар. Ал мине үзең белән, тугры кулың булырмын», дип Зөннар ханның аягына егылды. Хан риза иде инде. Зөннарга йөгерек ат бирделәр дә ашыгыш качып киттеләр. Шул көннән соң Зөннарның ханыннан аерылганы булмады. Шынында ул Сафага гомере буе тугры кол булды. Кырымнан Мәскәү өстенә яу булып барганда да Сафа Гәрәй хан Зөннарны үзеннән калдырмады. Ханның жан сакчысы Кыршак угылан булса, тән сакчысы Зөннар иде. Хан нинди кыен күрсә, Зөннар да шуны карусыз күтәрде. Юл йөргәндә олылар ни сөйләсә, ни маҗарага тап булсалар, Зөннар шуны яза йөрде. Ул Сафа ханның ел язмашысына әверелде. Казан тәхетеннән 2нче тапкыр куылганда да Зөннар ханнан аерылмады. Хиҗрәт сәфәренең бөтен әшесен-төшесен алар бергә татыдылар. Инде менә 3нче кат тәхет яулагач, Казанда тәртип урнашкач, Сафа Гәрәй хан Зөннарны Мирза дип атый башлады. Зөннар Мирзага айрым йорт бирделәр. Инде аңа өйләнергә дә рөхсәт ителде. Аңа Җәмлиха исемле бер ятимә кызны димләделәр. Аның атасы Сәях Мирза кафир кулыннан шәһид итеп, анасы үз йортында янып үлгән иде. Зөннар Мирза шул рәвешле таза тормыш кырып җибәрде. Дөнья түгәрәкләнде. Зөннар үзенең сөекле хезмәтенә тотынды. Ул Сафа Гәрәй ханга атап китап яза башлады. Сафа Гәрәй хан Мәскәү гаскәрен куып җибәргәннән соң Казанга кайтып, гадәтенчә яу киемнәрен салып, мунчага китте. Аның уйлары еракта иде. Иншаллах, мунча кирип йоклап алгач, иртәгә иртүк диван җыйнармын дип уйлады ул. Диван бәкләре алдында Казан тирәли янә бер дивар кальга корыш лазым. Ул дивар кальганы корыргамы, юкмы дип сорамаячак. Шул кальганы корыр өчен чыгымнар кирәк дип мәсьәләне кабыргасы белән куячак. Яудан кайткач ул мунчага һәр чак яугирләр белән бара торган иде. Бу юлы да ул уң кул вә сул кул батырлары белән китте. Зөннар Мирза да чакырулы иде. Хан Таһир мунчасында юынганда, Казан елгасы яры буйлый Нургали капкасына манараларга икеләтә каты сак куела иде. Бу юлы да каравылда ышанычлы сакчылар торганын ныклап барлап, өсте-өстенә кисәтмәләр биргәч кенә Кыршак угылан мунчага кирип китте. Барысы да җыелган, Зөннар Мирза гына юк иде. Зөннар Мирзаны Булат бәк тоткарлады. Дөресрәге, Зөннар Мирза Булат бәкне көтеп соңга калды. Ниһаять алар шәһәр читендәге сазлык шаукалыгында очраштылар. Аларның сүзе кыска булды. Шул бер-ике сүз арасында Булат бәк Зөннарның ушына нидер сынды. «Ялгышма, кызыл кәсәгә сал», диде бәк. Зөннар Мирза Таһир мунчасына килеп кергәндә, хан да, бәкләр дә, угланнар да ләүкәдә ята иде. Кайсылары ләүкә баскычында утырып тора. Харрас углан Кыршакның шәшен кырып маташа. Зөннар Мирза бикәсе куйыныннан чыгып, гысыл тәгарәте алырга килде, диде Харрас углан. Кызык булды, дәррәү көлделәр. Буза алып йөрдем, диде Зөннар Мирза. Чабыдып чыккач шәп була ул, сыйлармын үзегезне. Зөннар Мирза ләүкәгә менеп утырды. Кирләнгән, арыган тәннәр рәхәтлеккә чумды. Эштән генә һәрберсе. Уңышлы яудан соң якыннарың белән мунча кирү, буза кымыз ишүдән дә рәхәт нәрсә юктыр, дип уйлый иде. Нугайда да бар мунча, Кырымда да бар мунча, диде Кыршак угылан. Әммә дә Казан мунчасына җитми, яудашлар. Кыршак угылан шәрә башына кайнар себерке каплады. Ни аермасы бар? Диде Зөннар Мирза.
Себеркесе бар, диде кыршак углан. Кайын себеркесенең исе бар. Хатын әйтә, мунчадан кайткач, тәнең хуш исле ди. Урман исе килә ди. Хатыннарга җифар майы, безгә себерке, диде Зөннар мирза. Тагын көлделәр. Аннары теләгәнчә шабынып, ахылдап, эссе ләүкәгә менеп яттылар. Тагын шабынып, тагын кыйнап алгач, Зөннар мирза аларны салкынча бүлмәгә сусын басарга чакырды. Ихтиярыгыз, улуг яугирләр, диде Зөннар мирза. Бу турсыкта кымыз, яңа туган. Бу турсыкта тагын кымыз, сазаганы. Бу тәпәндә бал булыр, әшегәне. Бу тырыста бузадыр, татырлысы. Кайсысын тотарсыгыз? Барысында, диде кыршак углан. Салкын булса, миңа бал, диде хан. Яугирләр теләгәнен татып, ак җәймәгә кырын яттылар. Хан бушаган кызыл кәсәсен Зөннарга сузып. Балы тәмле, диде. Куәтле дә, диде Зөннар, һәм үзе дә бер кәсәне каплап куйды. Аннары шулук тәпәннән шулук кызыл кәсәгә бал салып, ханга сузды. Алың, ханым, диде. Балны эчеп, хан мыйгын сөртте дә, кәсәне Зөннарга биреп. Тагын эссе сал, кылак пешәрдәй булсын, диде. Ике кәсәгә яна бал салып, ике кәсәне ике ушында тотып, Зөннар эссе салырга кузгалды. Анысы ни өчен? Диде хан. Зөннар туктап ханга йылмайды. Кафирләр мунча ташына сыра сала, диде. Яугирләр бу әңгәмәгә кулак салды. Нигә сыра? Диде кыршак. Зөннар тагын да хәйләлерәк йылмайды. Хуш ис тарала мунчага. Аннан соң Зөннар табын янындагыларга күз кысты. Аннан соң сыра исе башка бәрә. Зөннар мирза хихылдап көлде. Исертә. Сыра булмаганда бал да ярый. Сал алайса, диде хан. Татып карыйк. Ләкин, диде Зөннар, буза эшкәч, ташка бал сипкәч, тайып игылмагыз. Идән мәрмәр, дивар мәрмәр, сәрхуш булып китмәгез. Тайып игылмас өчен мәрмәрдән ырмау алып ясаганнар, диде Харрас мирза. Яугирләр көлешә калды. Зөннар эшкә узды. Бираздан ул ике кулына ике буш кәсә тотып атылып чыкты. Ул жанда, хәтәр эссе салдым. Бал сиптем, иң тәмле чагы. Хан Султан рәхим итсен. Ханның шау эссегә иң алдан керә торган гадәте булганга, яугирләр кырын ята калды. Хан эшкә үтте. Зөннар яна ике кәсәгә бал агызып. Монсы ләүкәдә эшәргә, дип хан янына керде. Яугирләр эссе бүлмәгә кергәндә Сафа Гәрәй хан бик каты чабынганнан соң ләүкәгә утырган килеш кызыл кәсәдән бал эчеп утыра иде. Соңгы йотымнан соң ул буш кәсәне Зөннарга сузды. Зөннар исә кәсә төбендә калган бал тамчыларын авызына куеп, буш кәсәләр белән су алып ташка сипте дә салкын бүлмәгә чыкты. Чыгу белән авызындагы балны төкереп, тиз генә кымыз белән авызын чайкады. Яна күбитеп кымыз эчте. Кабалана кесәсеннән ныжгый алып йотты да Казан елгасына йөгерде. Килә-килешле яр башыннан суга сикерде. Ул пышкыра йөзеп, елга уртасына җитте. Бираздан шабына кызарып биткән яугирләр дә мунчадан чыгып берәм-берәм суга чумдылар. Елга уртасында кыршак углан белән борынга борын очрашкач, Зөннар әйтте. Хан нигә кыенмый? Диде. Ләүкәдә ятып тора, диде кыршак. Хәзер төшәр. Ләкин хан су кыйнырга төшмәде. Тирләп ятканнан соң ихтимал кымыз буза эчәдер дип уйлады углан. Һәм күңеленә ниндидер сәбәпсез шом иңеп, ул ашыгып ярга борылды. Кыршак су буеннан менгәндә, хан шәй бүлмәсендә түгел иде. Углан ашкынып эссе ишеген ачты. Хан мәрмәр идәндә уңайсыз хәлдә йөз түбән ята иде. Ханның күзе ачык, авызыннан силәгәй катыш аз гына кан килгән. Кыршакның үз гомерендә мәйетләрне күп күргәне булды, тиз аңлады.
Сафа Гәрәй хан жансыз иде. Ул борылмыйча гына үкчәсе белән ишеккә каты итеп типте. Ишек кайрылып ачылды. «Хан!» дип кычкырды угылан. «Хан үлгән!» Яугирләр өйрелешеп ишеккә капланды. «Эссе суккан!» диде Зиннар. «Истигән, салкын су кирәк!» Зиннар берләгән салкын су алып килеп, хан өстенә сипте. Мәйтне әйләндереп, корсагына, күкрәгенә куллары белән басып, сулатырга маташып карады. Тагын салкын су сиптеләр. Салкын су да, сулыш алдыруда, шар ашык ишектән ургылып кергән саф һава да ханга жан өрмәде. Яугирләр ханның уң шигәсендә күгәреп кабарган урын күреп алдылар. Ихтимал, ләүкәдән егылып ул шигәсе белән мәрмәр ырмавына килеп төшкәндер. «Диванны җыйнарга хәбәр итәргә кирәк», диде кыршак угылан. Мунча эшен шым басты. Харрас мирза киенгәндә сумы, кымызмы шәргә дип табын янына килгән иде. Кыршак угылан җене белән ахырды. «Кагылма!» диде. Сискәнүдән Харрас мирза кулындагы кәсә дәстәрханга төшеп китте. Кыршак яна әйтте. «Бер нәрсәгә кагылмагыз. Бүтән нәрсә шулай калсын. Бирегә дивани бәкләрдән башка бер кем дә керергә тиеш түгел. Үзем саклыйм. Барыгыз, бәкләрне алып килегез. Бер кемгә бер сүз әйтмәгез». Олыларны чакырырга Зиннар мирза алынды. Яугирләр киенеп, салкын бүлмәдә утыра калды. Тиз арада олы бәкләр килеп җитте. Булат бәк кенә әзрәк соңлады. Ашка киләмени, ул ашыкмый иде. Кайсысы ничек, кайчан дип, кайсылары ризыгы беткән булган икән дип дуга укый башлады. Тәфсилчеләр дә килеп җитте. Бәкләр вә яугирләр алдында тәфсилчеләр бүтән ишемлекләрне иснәп, ханның тәнен, күгәргән урыннарын карап, ләгәннәрне, кәсәләрне җентекләп тикшерделәр. Бер нинди агу зәһәр галәмәте тапмадылар. Кымыз, балны тел тигезеп, тәмләп караучылар да булды. Хәтта атаклы тәфсилче Мурат бәй ишемлекләрне берәр йотым эчеп тә карады. Аңа һич яман тәэсир булмады. Кемнең алдан, кемнең арттан чыкканнарын хан иң беренче кем күргәнен тәфсилләп сорашып, язып, һәр шаһиттән имза куйдырып, тамга салдырып, бер карарга килделәр. Сафа Гәрәй башы әйләнеп киткән дә, ялгыш ләүкәдән сырлы мәрмәргә шигәсе белән егылып төшеп, жан тарткан, диделәр. Иренең кинәт вафаты турындагы хәбәрне Нәргәтай авызыннан ишеткәч, Сөембикә башта аңышмыйчарак торды. Ул хан мунчадан чыгуга Үтәмеш солтанга тәхет киемнәрен кигезгәннәрен карап утыра иде. «Алай каты бәгырле булма, Нәргәтай», диде. «Сахиб Гәрәй хан ни сәбәпле үлсен икән?» Нәргәтай бүтән гәүдәсе белән калтырый башлады һәм «Сахиб Гәрәй түгел, бикәм», диде. «Хәләлең Сафа Гәрәй хан мунча идәненә башы белән егылып». Нәргәтай тастар өче белән чырайын каплады да, тезенә егылып башын идәнгә орды. Ул иләмсез үкереп җылый иде. Сөембикә менә шунда гына ни булганын аңлап алды. Аңлап алды да, гомерендә бер дә әдәп кагыйдәләрен бозмаган Сөембикә өстендә ни булган, шул килеш өеннән чыгып йөгерде. Нәргәтай белән Сауфия дә ябынчасын, җиләнен алып, ханбикә артыннан хан капкага таба йөгерделәр. Мәчет ишек алдына куелган табут япмасын ачкач, ул Сафасын күрде. Ире йоклаган кебек тыныч ята, әмма йөзе үзенеке түгел иде. «Үтергәннәр!» дип кычкырды бикә, үз-үзен белештермәстән. «Ханны үтергәннәр!» Сөембикә чәч баусыз иде. Ике кулы белән чәчен туздырып, йөзен тырный-тырный илаулый башлады. Үзе һаман «Сафамны үтергәннәр! Ханны агулаганнар!» дип кабатлый иде. «Күрмисезмени аның йөзен? Аңа агу эшергәннәр ләбаса! Кем үтерде минем иремне? Баламның атасын, Казанның башын кем агулады?» Шул чак аның карашы Кыршак угыланга төште. «Син табарга тиеш, Кыршак, табарга тиеш ул җаллатны!» Бик авыр халәт иде бу. Казан мөселманнарында мәйет янында кычкырып җылау тыелган нәрсә.
Жылау түгел, сөйләшергә дә ярамый. Құлшариф мулла Сөембикә янына килеп, сак кына терсәгенә кагылып: "Ханбикә, Ханбикә, сабыр булыш кирәк, сабыр булыш", диде. Сөембикә тагын да катырак җыларга тотынды. София аңа җиләнен кигезде. Нәргәтай ябынча бөркәде дә, икәүләп Сөембикәгә кушылып илаулый башладылар. Хан мәчеткә генә түгел, бөтен калага кайгылы өн таралды. Аларга кушылып бөтен халык җылый иде. Сафа Гәрәй хан табутын гүргә тапшыргач та, кич төшкәч тә, дөм караңгы булгач та, җылау туктамады. Икенче көнне Сөембикәнең ярым һушсыз гәүдәсен өенә алып кайтып, түшәккә салдылар. Сафа Гәрәй ханның вакытсыз үлеме Казан йорты тарихында иң зур фаҗига булгандыр мөгаен. Бердән-бер мөстәкыйль хан, куәтле каһарман, халык мәхәббәтен казанган түрә гүргә иңдерелде. Аны Хансарай бинасы белән Дивани сарай бинасы арасындагы ханнар зиратына җирләделәр. Бу фаҗига 957 тарихында 1549 елда Тавык елында булды. Ятим Казан. Сафа Гәрәй ханның кырыгын уздыргач, Сөембикә васыятнамәне игълан итәргә кушты. Сандыкны ачканда Олы Бәкләр вә Сафа Гәрәй ханның 4 хатыны да бар иде. Алтын нишанлы васыятнамәгә Сафа ханның мөһере вә балдак тамгасы басылып, кулы куелган иде. Сафа Гәрәй хан, сүзем: Аллаһ Тәгалә кушу илә җихад юлында вафат итсәм, хасталанып үлсәм, миннән калган бар бөтен мөлкәтеми хәләл хатыннарым Мәхликә бикә, Латифа бикә, Хуркизә бикә, Җидегән бикә вә Сөембикәләргә тигез итеп, шәригать бүләргә гозер итәм. Һәр кем үз өлешен алып, тели икән ошбу җирдә калырга һәм дә тели икән атасы йортына кайтып китәргә ирекледер. Бәлих булган ир-уланнарыма айрым өлеш чыгарып, алар да кайда яшәргә икәнен үз ихтиярлары илә йөртсен. Аллаһ Тәгалә ихтияр биреп, фани дөньядан күчсәм, тәхеткә төпчек угылым Үтәмеш Гәрәй Султанны хан насыйп әйләсен. Бу васыятнамә Битилде 955 тарихында, Куй елында, Мөхәррәм айының 10-нчы көнендә. Кыршак угылан васыятнамәне олы бикәләр алдына куеп, һәр уланга, һәр бикәгә үз өлешләрен бүлеп алу хакында шартнамә яздыртты. Тәхеткә 3 яшьлек Үтәмеш Гәрәй Султан хан күтәрелде. Бу йола мәҗлесләреннән соң мәрхүм Сафа Гәрәй ханның бер хатыны Җидегән бикә Себергә, туган туфрагына, Хуркизә бикә Хаҗи Тарханына, атасы йортына, Латифа бикә Кырымга, Мәхликә бикә Нугайга кайтып китте. Сөембикә угылы Үтәмеш хан белән үз өендә Казанда калды. Бүләк Гәрәй үсмер анасы белән Бакча сарайга юл алды. Сафа Гәрәйнең марҗадан туган угылы Мөбәрәк Султан Казаннан китәргә теләмәде. Мондый хәлләрдә гадәттә хан балалар арасында тәхет өчен бик каты талаш башлана. Бигрәк тә мәрхүм ханның җиткән угыллары күп булса, бу талаш сугышка, суеш, нәсел корытуга әверелә. Тарих андый хәлләрне бик яхшы хәтерли. Биредә Бәк хан әнә бер атадан туган 12 ир туганын суеп тәхет ала. Ләкин бәхет ала алмый. Үзе ләхеткә керә. Бакча сарай ханы Мөхәммәд Гәрәй дә Бирдебәктән 1-2 җанга гына калыша. Хан әҗәленнән соң бәлигъ булмаган уланнар калса да, талашсыз булмый. Сабыйлар үзләре ат уйнаудан башканы белмәгән чакта, аналары үз угылын тәхеттә калдырып, ил белән идарә итмәк өчен талаша. Талашка бәкләр, мирзалар, угланнар, сәйетләр катнашып, фиркаләр күбәеп, тагын ир туганнар арасында суеш башлана. Һәр ана үз улын энесенә, абыйсына каршы котыртырга һәвәсләнеп китә.
Бу астыртын эшләргә хәтта яхшы адәмнәр дә килеп эләгә һәм ил идарәсез кала. Йорт икътисади яктан зәгыйфләнә. Халык ризасызлана, баш калкыта башлый. Менә шушы чакта бу бичара илне күршеләре басып ала. Шулай итеп, мөстәкыйль мәмләкәт күршесенә кол була. Бөтен ханлыкларны, Улуг Урданы, Нугайны, Хаҗи Тарханны, Кырымны, Казанны харап иткән иң төп сәбәпләрнең берсе шул булыр. Васыятнамә игълан ителеп, мәрхүмнең әманәте тормышка ашырылгач та, ханның иң улы балих углы 20 яшьлек Мөбарәк Гәрәй Солтан һич бер сүз әйтмәде. Булат бәкнекеләр Мөбарәк Гәрәйгә төрлечә пышылдадылар. Язып бирделәр, ачыктан-ачык кытыртып карадылар. Тәхет сиңа тиеш, дип тинкәсенә тиеп беттеләр. Сөембикәне яманлап Мөбарәк Солтанга ниләре генә сөйләмәделәр. Синең анаң урыс канлы иде, шуңа күрә атаң сине варис итмәгән. Димәк, ул сине угыл санамаган. Ә син мөселман, өлкәнрәк, синең тәхеткә хакың зуррак, дип бичара Солтанчыкның колагына да, күзенә дә керә тордылар. Мөбарәк Солтан бу юха җыланнарны тыңлап торса да, һич кенә дә алар ягына аумады. Ул: "Атам ихтияры, Аллаһ ихтияры. Үтәмеш Гәрәй хан минем кан кардәшем. Сөембикә ханша миңа анам белән бер", дип кырт кисте. Мәскәү илче шымчылары да Мөбарәк Солтанны үзләренә удармакчы булып, бүләк санак биреп, хатлар язып, "Синдә урыс каны, син Мәскәүгә кушылырга тиешсең", дип вәсвәсәгә салырга тырыштылар. Мөбарәк Солтан моңа каршы: "Мин мөселман, мин атам баласы, Казан йорты өчен җаным фида", диде. Ул Сөембикәне үз анасыдай якын итте. Әллә ана назы күрмәгәнгә, 10 яшендә чакта беренче очрашуында ук ул ханбикәгә сыенды. Озак еллар баласы булмагангамы, Мөбарәк Солтанның Сафа Гәрәй ханга бик тә охшаганы сәбәплеме, Сөембикә дә үсмер Мөбарәкне үз баласыдай сөйде. Шуңа күрә астыртыннар да аларның арасын боза алмады. Шулай итеп, Сөембикәнең иң якын ике терәге булып, Кыршак углан белән Мөбарәк Гәрәй Солтан калды. Сафа ханны җирләгәч, Казан тагын да хәтәррәк кайный башлады. Бәгъзе бәкләр Үтәмеш Гәрәй ханны санга сукмыйча, Мәскәүдән хан соратырга йөри башладылар. Аларга башка фирка олылары каршы төшеп, "Тагын Шаһ Гали Күсәне хан итәргәме? Булып карады бит инде, кирәге юк", диделәр. Кайберәүләр Сафа Гәрәй ханның Кырымдагы угылы Бүләк Гәрәйне тәхеткә соратыйк диде. Аларга баягы фирка аяк шалды. "Бер сабыйны алып, икенче сабыйны хан итүдән ни фәтва бар?" Бу талашларны ишетеп белеп торган Мәскәү патшасы Иван сабыр гына көтә иде. Аның үз кешесе бар. Казан тәхетендә Шаһ Гали утырырга тиеш. Кырым ханы Сәхиб Гәрәй исә Казан тәхетенә Дәүләт Гәрәй Солтанны тәгаенләргә ниятләп йөри башлады. Дәүләт Гәрәй Солтан бу вакытта Истанбулда Бөек Сөләйман сараенда хезмәттә тора иде. Төрек солтаны янында тәрбия алган Дәүләт Гәрәй Солтан Казан тәхетенә утырса, Кырым ханы Сәхиб Гәрәй өчен дә, Казан йорты өчен дә бик кулай булып, Мәскәү сәясәте өчен һич тә файдалы булмас иде. 4-нче Иван бу эшләргә комачау кылу фәгалиятендә бөтен сәяси хәйлә куәтен куйды. Казаннан Кырымга, Кырымнан Казанга салынган юлларга нык сак, караул гаскәр вә шымчылар күндерде. Әмма бу шымчылар вә гаскәр урыс әдәмнәре түгел, бәлки тулысы белән чукынмыш татарлар һәм Мәскәүгә хезмәт итеп үз халкын кырып тамак туйдыручы вак мирза балалары, кашкын бәкләр казаклардан торган яллаулы аламан гаскәр иде. Менә шушы шымчылар гаскәре башында телен, динен саткан татар Нугай нәселеннән булган Урак дигән бәндә тора иде. Казаннан Кырымга Сәхиб Гәрәй ханга 30 илче китте. Алар Сәхиб Гәрәй ханнан Казан тәхетенә хан сорарга тиешләр иде. Ләкин алар Иван шымчылары кулына эләкте. Урак мордар гаскәре Казан бәкләрен Тын елгасына коючы Аю йырмагы кичүендә кырып салды. Хан сорап язылган хатны Урак ашыгыч рәвештә Мәскәүгә озатты. Казан илчеләренең берсе дә Сәхиб Гәрәй ханга барып җитә алмыйча, юлда һәлак булды.
Алар арасында мәшһүр бәк Раст угылы Юлбарыс, Мөхәммәд угылы Даниян да бар иде. Аларның хәбәрсез югалганлыгы беленгәч, Бакча сарайга икенче илчелек китте. Мең бәләләр илә булары Кырымга барып җитте, ләкин ни сәбәпледер, ихтимал Солтан Сөләйман ягыннан җәбер күрә башлагангадыр, Сәхиб Гәрәй хан аларны кабул итә алмады. Анда Казан кайгысы түгел, үз кайгысы кайгы булгандыр. Казанның олы бәкләре ниһаять бер фикергә килеп, Дәүләт Гәрәй Солтанны чакырыр өчен үтенеч хаты язып, Бөек Солтан Сөләйман канунига тагын илче юлладылар. Казан олылары язган хатны алгач, Бөек Солтан Сөләйман кануни якыннарын җыеп, Казан тәхетенә хан күндерү хакында уртага салып сөйләшмәк булды. Дөресен әйткәндә, Солтан Сөләйман Казан белән Мәскәү эшләреннән тәфсилле хәбәрдар түгел иде. Якын тирә илләр белән булган олы мәшәкатьләре аның игътибарын шимальдәге Идел буендагы Сибирия вә Җидесу арасындагы төрки мөселман урдаларыннан ерагайта иде. Ата-бабасыннан калган гадәт тә, бәлки, аны арка ягындагы ханлыкларга диккатсез иткәндер. Янәсе, төрки дәүләтләр борынгыдан куәтле булган. Аларны христианнар ала алмас. Әмма уң кул шимальдә Казан кебек ике ут арасында бәргәләнүче, хәле мөшкел бер мәмләкәтнең көннәре санаулы гына калганын Солтан Сөләйман һич тә башына китерә алмады. Казан киткәч, Хаҗи Тархан, ул киткәч Нугай, аннан соң Кырым Ширкәс илләренең китәчәген аңласа, һич шиксез ул шимальгә йөзе белән борылыр иде. Кара тәкъдир вәсвәсәсе илә нәкъ киресен кылып, гомум ислам, гомум төрки дөньясына хәтәр зыян салганын Бөек Солтан Сөләйман гомеренең соңгы сәгатьләрендә генә аңлар. Сөләйман кануни үз бийеклегенә, шөһрәтенә күмелеп, җиңелмәс Сөләйман булып, вак нәрсәләрне күрмәс дәрәҗәдәге хаким иде. Аның бу сыйфатын күреп, Мәскәүнең бөек кенәзе Василий Сөләйманны Казан ханнарына каршы котыртып, күп файда күргән иде. Мәскәүгә каршы орышыр өчен гаскәр сорап, Казан ханы Сәхиб Гәрәй тезләнеп ялварды. Әмма бу ялваруларны Сөләйман колагына да элмәде. Мәскәү шымчылары Казан, Нугай, Хаҗи Тарханда гына түгел, Бөек Солтан Сөләйман йортында да мыжлап тора иде. Алар Солтан Сөләйман әтрафындагы якыннары, шаһзадә солтанчыклар, муллалар аша Сөләйманны Казанга каршы өстерә тордылар. Василийдан күчкән бу гадәт 4-нче Иванда куәтлерәк, тирәнрәк иде. Янә дә килеп, шушы булганчык эшләр өстенә шаһзадә Дәүләт Гәрәй, Улуг Солтан Сөләйман вә сарай әһелләре арасында да астыртын эшләр кайный торды. Дәүләт Гәрәй Солтан Сөләйман кануниның иң сөекле якыны, Бөек Солтан аңа сөеп карый һәм аның бөтен теләкләрен дә үтәргә әзер тора иде. Шунлыктан күп кенә шаһзадәләр Дәүләт Гәрәйдән көнләшәләр. Бәгъзе бер олылар аңа нәфрәтле, көчләреннән килсә, алар аны шәйнәп ташларлар иде. Дәүләт Гәрәй шаһзадә үзе дә нәфрәткә сәбәпче булып, тиңдәшләре белән мөгамәләдә дурфа, хәтта рәхимсез дә булгалый. Яшь солтанның хыялы берәр бушаган тәхеткә хан булып утыру. Хаким булып ил белән идарә итәргә ул үзен өлгергән саный. Һәм бу турыда Солтан Сөләйманның колагына гелән төшерә килде. Бөек Солтан да аны бушаган тәхеткә тәгаенләргә разый. Әмма шундый форсатның күренгәне булмады. Ниһаять, менә форсат чыкты кебек. Дәүләт Гәрәй шаһзадәне Казанга хан итеп юлласалар, шаһзадәләр иң хәтәр көндәштән котыла. Дәүләтнең үзен дә сөендерәләр. Бөек Солтан Сөләйман да вәгъдәсен үтәгән булып чыга. Өч якка да файда. Һәм шулай итеп, сарай әһелләре 4-нче куянны да атачаклар. Сәхиб Гәрәй ханны. Урыс патшасы да мондый үзгәрештән канәгать калачак. Монысы инде алар атачак 5-нче куян. Якын тирәсендәге бөтен христиан мәмләкәтләрен үз химаясендә тотучы, Газават каһарманы Бөек Солтан Сөләйман кануниның Алтын сарайында бөек диван мәҗлесе җыйналды. Диван агалары, шаһзадәләр үзара сөйләшкәннән соң солтанга булай диделәр ки: "И бөек вә җиңелмәс солтан, иң әүвәл бу фикеремезне тыңлап бак. Сәхиб Гәрәй хан ошбу кыйлмышлары илә шималь мәмләкәтләрен берләштереп, һәм Кырымны, һәм Казанны синнән алып, үз баш булып яшәмәк истәер. Үзенә баш хан читкә баш бирмәс. Дошманың булмаса да, дустың да булмаздыр.
Суссаң, қолың жетерлік арадағы Қырым вә Бақшасарай, ул безем вилаятымыздыр. Сахиб Гәрәй ханның авызлык тешләп шабарга хирыс икәнен сән үзең белә йөрсәң, и бөек солтан. Әгәр дә ки ул Казан илә берексә, авызлыкны чәйнәп үзәр. Киңәшүчеләр исеменнән сөйләүче баш ага Юрий тынып калды. Солтан бу фикерне ныклап тикшерсен янәсе. Сөләйман Сахиб Гәрәй ханның бөтен узганын уйлый. Һәм баш ага сүзләренә дәлил эзлейде. Сахиб Гәрәй ханның Казан тәхетен ташлап качуы аның Бакчасарай тәхетенә утырасы килгәннән булмадымы икән? Бакчасарайда хан булуы аның Госманлы сарайына тәмгысын сузуы түгел микән? Я, хош, диде солтан. Баш ага шуны гына көтә иде. Бәс, диде ул. Сахиб Гәрәй ханны бөтен тукымы берлә Аллаһ ихтиярына тапшырырга да, аның урынына Бакчасарай тәхетенә сәүгелегез Дәүләт Гәрәй шаһзадәне багышларга лазымдыр ихтимал. Бөек солтан тагын уйга чумды. Тәсбихын тартып туктагач әйтте. Хош, диде. Ризалык сүзе идеме бу? Казан хансыз да торыр дип әйтүе булдымы? Диванны таратып, солтан ялгызы гына калды. Сөләйман солтанның Сахиб Гәрәй хан астына чыкыр казый башлавы да, Дәүләт Гәрәйне Казанга җибәрмәүе дә, Казан илчеләренең кырылып бетүе дә, яшерин хатның Кырымга түгел, Мәскәүгә китүе дә, Сахиб Гәрәйнең Казан илчеләренә илтифатсызлыгы да Иван патша өчен бик тә уңай булды. Шулар өстенә Казан белән Нугай арасы да ныклы түгел. Хәтта иң олы әмир Юсуфның үз кызы Сөембикәгә ярдәмләшмәве барысы да Мәскәү өчен мәхкул эш иде. Юсуф абзасы Шәйх Мамай бәк вафатыннан соң тәхетне үз кулына алса да, илендәге таркау мирзаларны берләштерә алмады. Шул сәбәпле Исмәгыйль мирза, Касай мирза, Канбәй мирза, Бибәй мирзалар һәм Шәйх Мамайның үз балалары барысы да Казанның кан дошманы, Мәскәүнең жан дуслары иде. Әнә шундый тузакка капканын аңлап, ни кылырга белмәгәч, Сөембикә Үтәмеш Гәрәй хан исеменнән Иванга Бакшанды атлы илчесен җибәрде. Бакшанды бәк Мәскәү белән Казан арасындагы яу киеренкелеген киметергә, дус яшәргә теләк белдереп, сулых төзеп кайтырга тиеш иде. Алар артыннан ук Нугай йортына атасы Әмир Юсуфка һәм бер туган абыйлары Юныс вә Гали мирзаларга атшабарлар тәгаенләп, Аллаһ хакы өчен зинһар, Иванны Казанга йөрүдән тыйыгыз, ул сезнең дустыгыз, ул сезне тыңлар. Коткарыгыз угылым Үтәмеш Гәрәй ханны, коткарыгыз мине. Булай хуп күрмәсәгез, йортымны, Казанымны сакламак өчен күп гаскәр җибәрегез, дип әйтергә кушты. Кызының күз яшьләре тамган бу хатны алгач, Әмир Юсуф Казанга яу йөрмәвен үтенеп, Иванга илчеләр күндерде. Ләкин Казан илчесе Бакшанды бәк һәм Юсуф әмир кешеләре Мәскәүгә җиткәндә, Иван яуга әзерләнеп, гаскәр туплап бетергән иде инде. Тыны капланган илчеләргә ул: "Шул кадәр чыгымнары белән туплаган гаскәрне таратып булмый бит инде. Нигә алданрак килмәдегез? Мин гаскәр җыймаган булыр идем. Казан йортына орыш илә бармаган булыр идем", дип җавап бирде. Шушы ук елны кышкы Зәмһәрирдә бөек кенәз, улуг падишаһ Иван IV кара явы белән Казанга йөри башлады. Бу яуны каршы алырга ныклы әзерлек булмаса да, татарлар бик каты сугышып, Казанны бирмәделәр шөкер. Каланы ала алмасына инангач кына Иван чигенде, Мәскәүгә кайтып китте. Сөембикә белән кыршак угылан һәм Мүбәрәк Гәрәй солтан булмаса, һич шиксез урыс гаскәре Казанны харап итә иде. Ләкин Иван патша бу җиңелү гәрлеген кичерә алмады, тагын Казанга яу әзерли башлады. Икенче елны, ягъни 958-дә, Эт елында, 1550 елда, Мәскәүдән элеккесеннән дә куәтлерәк гаскәр Казан өстенә яу булып килде. Иван ятим калган йортны тәмам изәргә уйлый иде. Бу яуга каршы торырлык куәтне Казан әзерләп өлгерә алмый. Мөселман тугандаш илләр арасында низах артыннан низах чыгып, үзара сугышып, Казан язмышына алар гамсез калды. Мәскәү ягы тәмам ныгый, куәтләнә.
Иван олыгая барган сайын Мәскәүнең матди куәте дә, хәрби көче дә, кенәзләр боярларының көчле бер байрак янына дини сәясәткә берләшүе дә көннән-көн арта иде. Кыршак углан белән Мүбәрәк Гәрәй Солтан вә Сөембикә тырышлыгы илә шәһәрне саклау максатыннан Казан эчендә бар булган гаскәри көч тупланды. Бу юлы Мәскәү гаскәре килә-килешкә үк шәһәрне камап, куәтле һөҗүмгә ташланды. Казан теш тырнагы белән хәтәргә каршы хәтәр сугышты. Ике яктан да бихисап күп адәм кырылды. Санап бетергесез батырлар кафир кулыннан шәһид китте. Шулар арасында мәрхүм Сафа Гәрәй ханның улы угылы Мүбәрәк Гәрәй дә җансыз иде. Мүбәрәк батырның үлеме Сөембикә Кыршак углан өчен генә түгел, бөтен Казан өчен бик олы кайгы, бик олы югалту булды. Кайгы артыннан кайгы, афәт артыннан афәт килә торды. Мәшһүр бәкләрдән соң мәшһүр бәкләр, алар белән бергә угланнар күпләп һәлак булды. Көн сайын, сәгать сайын мәйетләр артканнан арта барып, аларны олылап, йола белән җир куенына тапшырырга да вакыт җитми иде. Иванның дистәләгән туплары, утчагар мылтыклары бер туктаусыз атып, дивар өстендәге татарларны һәм каладан чыккан атлыларны рәхимсез кырып сала торды. Кыю татарлар ук җәя, сөңге, кылыч тотып, атларга атланып, шул тимер гаскәргә каршы аяусыз каты орышты, кырылды. Әмма изге йортын, Казанны дошманга бирмәде. Кансыз Иван меңләгән мәйетләр калдырып, һич нәтиҗәсез Мәскәүгә кайтып китәргә мәҗбүр булды. Бу Сөембикәнең олуг җиңүе иде. Яудан кайтуга ук кансыз Иван Казан өстенә яңа яу әзерләргә тотынды. Көз буе, кыш буе салым җыеп, икмәк, пешән, җылкыларга сылы китереп, күп туплар, мылтыклар койдырып, алны-ялны белмәенчә кешеләрне җикте, боярларны йөгертте. Үзе дә төнгә-төнне тоташтырып гаскәр туплау белән мәшгуль булды. Мәскәүнең Казан өстенә шундый хәтәр кара яу әзерләгәне бөтен мәмләкәтләргә дә мәгълүм иде. Ләкин ни Төрек, ни Кырымнан, ни Хаҗи Тарханнан, ни бүтән ханлыклардан ярдәмгә килүче булмады. Нишарадан бишара Үтәмеш Гәрәй хан исеменнән Сөембикә Мәскәүгә дәүләт яр атлы илчесен юллады. Шулай итеп, Сөембикә сылык сорап, афәтне булдырмаска тырышты. Ханбикә атасы Әмир Юсуфка да хат язып, аның аша Иванны Казанга йөрмәскә өндәп карады. Әмир Юсуф чыннан да кызының гызырын Иванга җиткезде. Әмма Иван аңа бик тәкәббер сүз илә хат язды. Минем белән дус яшисе килсә, Сөембикә ханша илче итеп миңа яхшы кешесен җибәрсен. Әйтик, Нурали бәкне, аның 3 угланын, тагын 4 улысын юлласын. Шул чагында мин нәрсә теләгәнемне әйтермен. Минем өчен яман кешеләрен җибәрмәсен. Яман кешеләрен җибәрсә, мин аларны зинданга ташлармын. Үзем Казанга йөрәячәкмен. Бу әлбәттә сүз уйнату гына иде. Сөембикә яхшысынмы, яманынмы, кемне генә җибәрсә дә, кансыз Иван барбер Казан җиренә басып керәчәк иде. Юсуф Әмир вә Сөембикә илчеләре кайтып китүгә үк Иван боярларын җыйнап алды. Казанга бару-бармау мәсьәләсен куйды. Иванның ашкынып Казанны яулыйсы килгәнен бөтенесе дә белә. Аңа каршы чыгу үлем белән бер иде. Боярлар сугыш ягында иде. Казанны бөтенләй тар-мар кылып, яулап алу өчен Казаннан ерак түгел калга салырга. Ул калга Шүкә Кылый елгасы белән Зөя арасында булса мәхкүл булыр ирде, диделәр. Бу шәһәрне тиз салу өчен булачак кирмән диварларын, йортларны, ширкәүләрне Ширмеш җирендә, урман эчендә бурап, бер юлы көймәләргә тиеп, Зөягә илтеп бушатырга. Шунда ук мүкләп күтәрергә. Осталар, диварлар, йортларны күтәргәндә татарлар комачауламасын өчен Иван Вырыткин рәхбәрлегендә зур гаскәр Угличта сакта торырга тиеш. Зөя каласын салып, анда азык-төлек, җылкы маллар өчен сулы пешән тутыргач, дары, кораллар китергәч, Иван Казанны үз көче белән дә рәхәтләнеп җимерә, вата алачак иде. Иван өчен җил гел уңайдан гына исә башлаган иде инде.
Аңа күп яклап ярдәмгә алынучылар байтак табылды. Казанның жан дуслары, оста җәяшеләр, Ширмеш, Чуаш олылары Иван ягыннан сугышырга булды. Сөембикәгә кан кардәш мирзалар, хәтта бер туган абый агалары да Иванга куштанлык хатлары язып, дус булырга, бергәләп Казанны мөхәрәбә итәргә атлыгып илчеләр җибәрде. Әмир Йосыфның Иванга язган ялварулы хатлары да, Сәхип Гәрәй ханның Иванга язган янаулы ярлыклары да кансыз Иванга тәэсир итә алмады. Мәскәүнең бөек кенәзе, бөтен Русиянең олуг падишасы кансыз Иванны үҗәт максаты Казан каласын җимереп, татарларны тармар китереп, мөстәкыйль дәүләтне тамырдан корыту, юк итү теләгеннән бер нәрсәдә туктата алмый иде инде. Тарих 959 сәнәдә, 1551 елда, Кабан елында, кар астына ут кергәч, Мәскәү гаскәре Казан өстенә яуга китте. Шул ук вакытта Зия елгасының Түгәрәктау дип аталган урынында урыслар яңа кала салып куйганнар иде инде. Бу каланы салуда Шах Гали бик тырышлык белән дан казанырга уйлады. Кала бер айда салынып беткәч, урыс поплары татар туфрагына изге суларын сибеп, гыйбадәт кылып, агач ширкәү күтәреп куйдылар. Ширкәү эченә кереп, яна гыйбадәт кылып, Казанны алырга, татарларны кырып бетерергә үз алларына инәлеп, литургия дигән йолаларын башкардылар. Һәм татар туфрагына рөхсәтсез басып кереп салынган бу гыйбадәтханәгә атаклы Сереги ширкәү дип исем куштылар. Шуннан соң калганың диварларын салып, яшәү өчен йортларны күтәрделәр. Тау ягында шундый нык урыс каласы салынып беткәнен ишеткәч тә, шул калага бик күп Мәскәү гаскәре кереп тулганын күргәч тә, Тау ягы халкы бу яңа калага, Зиягә, Шах Гали каршына килеп баш орды. Безне кырмагыз. Без Мәскәүгә хезмәт итәрбез. Татарларга каршы орышырбыз, диделәр. Зия каласының беренче калгайы Шах Гали аларга әйтте ки: Бөек кенәз бөтен Русиянең олуг падишасы 4-нче Иван Васильевичка мәңге тугры булырга авызыгыз илә һәм язуыгыз илә, тамгаларыгыз илә ант ишегез. Үз коралларыгыз илә, үз атларыгыз илә Казанга каршы орышсагыз, Иван Васильевич сезнең һәрбер катнашучыгызның тукымын 3 елга ясактан азат итәчәк, диде. Тау ягы олылары Шах Гали кушканча эшләделәр дә. Алар ант беркетеп, 600 кеше санындагы гаскәр башлыклары урыс ягына чыкты. Шулай итеп, Казан ханлыгының иң күп керем бирә торган вилаяты, икмәк, бал, урман, кыйммәтле җәнлек тиреләре чыганагы булган Мул як Казаннан аерылды. Хәзер дошманы булды. Тау ягының куәтле гаскәре төз атучы Ширмешләр, Тарлаш, ташлы кичүләрдән Идел аша чыгып, Казаннан 30 чакрымда туктап, Иван әмерен көтә калды. Ул арада Мәскәү гаскәре Казанны камады. Мәскәү яуы эчендә татарларга каршы бик теләп орышучы Казаннан качкан бәкләр, мирзалар, Бурнаш, Костров, Харис, Мөхәммәди, Мирза Пулат, Султанбәк, чапкыннар белән 500 кеше Шах Гали рәхбәрлегендә Касыйм ханлыгыннан килгән татарлар да бар иде. Мәскәү яуы эчендә татарларга каршы бик теләп орышучы Казаннан качкан бәкләр, мирзалар, Бурнаш, Костров, Харис, Мөхәммәди, Мирза Пулат, Султанбәк, чапкыннар белән 500 кеше Шах Гали рәхбәрлегендә Касыйм ханлыгыннан килгән татарлар да бар иде. Иван әмере илә Тау ягы Ширмешләре дә Казанга якын ук килде. Ширмеш җәяшеләре килеп җитүгә үк Мәскәү яуы кинәт һөҗүм башлады. Казанның атлы гаскәре дошманга каршы чыкты. Казан кирмәне диварларыннан, Каравыл манарасыннан, бар булган учагар мылтыктан, 82 мылтыктан, туплардан яу гаскәренә төбәп аталар. Беренче калкыныш бик тиз кире кайтарылды. Дошман чикте. Качып баручыларны бераз куып баргач, татарлар калага кайтты. Атыш туктады. Яу кырында мәйетләр, авыр җәрәхәтләнгәннәр, кача алмас дәрәҗәдә имгәнгәннәр генә калды. Татарлар бу юлы берән сәрән генә үлде. Кыр тулы, күпер өсләре тулы кафир мәйетләре.
Һөҗүм арты һөҗүм кайтара торгач, казанлылар әлсерәп, атлар яраланып, йончы беттеләр. Дошман гаскәренең дә кикриге шинде. Казан каты торачак, бирешергә уйламый. Бусы хак. Баягы урышлар шулай уйларга мәҗбүр итә. Кыршак угылан гаскәрләрне яуга үзе әзерли, үзе өнди, үзе әйди, үзе иң башта йөри. Каты старыша һәм һәр вакыт җиңә, суештан исән кайта иде. Әмма кылыч тотарда яугирләр азайганнан азая, көчләр, атлар кими бара. Дошман ягында эшләр башкачарак. Орыштан исән кайтканнарны Иванның воеводалары хәл алырга арткы тирмәләргә җибәрә. Яраланганнарны тагы да ераграк урнаштырып, җәрәхәтләрен бәйлиләр. Иван яңадан-яңа гаскәрен һөҗүмгә зерләп тора. Татарлар бичаралар ял итү түгел, ашап-эчеп алырга да өлгерми. Алар ат алмаштырырга гына җитешә иде. Манарадагы бактаннар «Яу килә!» дип кычкыруга, әле яңа гына орыштан кайтканнар янә ияргә менеп, кулга кылыч гөрзи, сөңгө алып, ачык капкага томырыла. Сугышка затырга кеше җитмәү сәбәпле, үсмерләр, балих булмаган уланнарны да ияргә кундырып, кулларына кылыч тоттырып, баштан аяк яхшы коралланган баскынчыларга каршы җибәрә башладылар. Ике яктан да кырылыш күп булып, юллар, күперләр, мәйетләр белән тулды. Татар мәйетләре өстендә урыс, урыс өстендә ширмеш, ширмеш өстендә татар мәйетләре өелеп ята. Җәрәхәт алып егылган адәм үлмәслек яра алган булса да, өстенә ауган ат гәүдәсе аттан егылган җайдак астында калып җан бирә. Атлар үлем ачысы белән чиный-чиный кешни, ике яктан да туплар, мылтыклар гөрсөлди. Тирә-як төтен, тузан белән капланган. Кайда кайсы гаскәр икәнен дә аерып булмый. Яу барабаннары кагып, һөҗүм быргысы кычкырталар. Сызгырыш, акырыш, буйрык бирүләр, ыңгырашу өннәре бергә бутала. «Ат! Уң ягыңа ат! Арттан киләләр!» дип кычкыра бер татар. Аннан ерак түгел арада бер воевода артына кайрылып: «Пушку пропускай! Пушку! Зови пищальников!» дип бүртенә җикерә. Шул ук мәлдә воеводаның муенына ук бата. Меңнәрчә кылыч кылычка бәрелә, шаң-шаң, шакы-шыкы, шакы-шыкы. Гөрзиләр калканга, тимер туннарга, башка кигән тимер тугларга орган тавышлар ишетелә. Дошман кылычы шапкач, күкрәгенә кайнар ядрә алгач, татар ягында «Алла!» дип җәрәхәтләрен ушлап авалар. Татар кылычы кисеп, татар угы тигәч, урыс ягында «Яммат! Бог ты мой! Конец!» дип соңгы сулыш белән сүгенәләр. Яраланып та, хуштан язмаганнар бу сугыш буламыгыннан чыгарга атын бора. Ләкин шундук маңгайына кылыч китереп бора. Яугир сүзсез генә ияреннән салынып бара да, кан, туфрак, мәйетләр, үлеп бетмәгән атлар өстенә егылып төшә. Кем җиңгәнен белеп булмый. Алда бары тик дошман күзе генә. Артыңда аркадашың булмаса, син бетәсең. Дошманың ялгыз булса, дошман башы киселә. Син ялгыз булсаң, синнән баш аерыла. Ат корсагына үкшәләр, зөңгеләр белән тибеп, тизгенне әле бер якка, әле икенчегә борып, атның да, җайдакның да башы әйләнеп бетә. Бер заман кайсы якта дошман ыстаны, кай якта Казан капкасы икәне бутала. Әнә бер татар кыйбласы Казанны югалтып, дошман ыстаны ягына килеп чыккан. Аның артыннан унлап атлы татар шаба. Урыс ыстаны ягыннан Иван сугышка җибәргән яңа гаскәр шаба. 10 татар 1000 санлы урыс гаскәре белән 100-100 очрашты. Татарлар шунда гына ялгышларын аңлап, кире борылды. Ләкин соң иде инде. Урыс атлылары кычкыра, сызгыра, кыргый авызлар чыгара-чыгара татарларны куа китте. Татарлар байтактан бирле орышып арыган, атлары да хәлсез булганга, атларын күпме генә камчыласалар да, ара ерагаймады. Кыскара гына иде. Шул чак яу кырыннан, төтен тузаннан исән чыккан урыс атлылары әлеге 10 татар белән борынга борын очрашты. Ат башына ат башы терәлде. Татарлар быжыра эчендә калды. Аларга бүтән чара калмаган иде инде.
5 татар бу якка, 5 татар куып килүчеләргә борылып, аркага арка терәп, аркадаш булып, соң кешеләренәчә сугышырга тотынды. Күп кырды алар дошманнарын, ләкин арттан күп гаскәр килеп, татарларны берәм-берәм кылычка, сөңгегә күтәрделәр. Дошман сугышчылары да дары төтене тузаннан Казан капкасына килеп чыккач, аптырап, каушап торгалыйлар. Ул ачык авызлар өстән үсмерләр уланнар аткан ук ташлардан шундук һәлак була торды. Күбесен сугыштан кайтып килүчеләр әсир алып, калга эченә ияртеп керделәр. Ләкин Казанның хәле бик тә шөбһәле иде. Тузакка эләккән Казан иле өстенә төн төште. Тышта дошман гаскәре, эчтә шаукымлы бер мөхит. Булат бәк ашыгыч рәвештә дивани мәҗлес җыйнарга боерды. Ышанычлы кешесе аша бу хәбәрне ишеткәч, Сөембикәнең күңеленә шом төште. Ни сәбәпле Булат бәк мәҗлес хакында ханга хәбәр бирмәде? Ни өчен бу турыда Корчак углан белми? Димәк, Ширин бәк дошманга капкаларны ачмакчы. Сөембикә Үтәмеш Гәрәй ханны уятырга кушты. Ханга тәхет киемнәрен кигезегез, атлар әзер булсын, дип Сөембикә үзе дә тантана күлмәкләрен кия башлады. Тиз генә Корчакка шапкын җибәрегез, бөтен угыланнары да иярдә булсын. Шуннан да яшерин мәҗлес Булат бәкнең олы йортында җыйналганы мәгълүм булды. Корчак углан җегетләре белән Булат бәк сакчыларын як-якка бәргәләп, алдан хан белән Сөембикә, арттан куәтле угланнар йөреп, яшерин мәҗлес өстенә бәреп керделәр. Мәҗлестә Булат бәк үзе, аның углы Нургали бәк, Ходайкол углан, Камай мирза, Дәрвиш Гали, Ибраһим бахшы һәм тагын берничә мирза утыра иде. Ялангач кылычлы Корчакны, угланнарны күргәч, астыртын эш йөртүчеләр сикерешеп тордылар. Ул арада Сөембикә белән хан да килеп керде. «Бу ни эш?» дип кычкырды Булат бәк. «Кылыч белән килмәдек», диде Корчак. «Ил булып килдек». «Төнлә, кеше ятагына басып керү, ил булып килүмени?» Сөембикә Үтәмеш Гәрәй ханны алгарак чыгарып, угылының иң башына таянарак әйтте. «Ханга урын бирегез», диде. Астыртын бәкләр теләр-теләмәс кенә икегә аерылып, түр урынны ачтылар. Анасы Үтәмешне калку урынга утыртып, үзе аның уң ягына басты. «Диван мәҗлесен башларга буламы, хан?» диде Бикә. Үтәмеш хан карышкысын күтәреп баш селкеде. «Нинди мәҗлес?» диде өй хуҗасы. Сөембикә усал елмаеп әйтте. «Сез башлаган яшерин фирканың мәҗлесе. Ханнан башка, ханның химаячәсе Сөембикә ханбикәдән башка. Баш углан, Таргын углы Корчактан башка җыйналган дивани мәҗлес, Булат Ширин». Бәкләр мирзалар үзара карашып алдылар. Безне кем сатты икән янәсе? Булат бәк янә әйтте. «Сөекле ханбикәм», диде. «Моңа кадәр дивани мәҗлеснең Булат бәк Ширин өендә булганын хәтерләмим. Дивани мәҗлесләр борын-борыннан Корылтай сарайында, я булмаса, хан сарайда уза торган иде. Бу бер кымыз мәҗлеседер. Аркадашлар утырышы, ягъни. Раз килгәнсез икән, буйрыгыз, мәҗлестәш булырсыз». Сөембикә көлемсерәде, аннан кинәт җитдиләнеп диде ки: «Төн уртасында, капка төбендә дошман гаскәре торганда, йөзәрләгән батырларыбызның җәсәтләрен җир куйнына тапшырып өлгерә алмаган заманда, аркадашлар төнгө мәҗлескә җыйналган икән, яки ахыр заман, яки Казанның һәлакәте дигән сүз». Башка бер вакыт булса, Нургали бәк тә, Ходайкол угланда, Булат бәк үзе дә Сөембикәгә кайтарып әйтергә сүз тапкан булырлар иде. Корчак угланның янаулы кыяфәте, аңа тугры яугирләрнең ялангач кылычларын әзер тотулары, тышта Сөембикә яклы угланнар, гаскәрнең сакта торуы астыртын бәкләргә башкачарак тәэсир итте. Һәм Нургали бәк сүз алды. «Кымызыбыздан сусын итең, ханбикә», диде. «Өебезгә хан белән ханбикә үзе килгән. Мәрхәбә, бәйрәм бүген». Киеренкелек бераз йомшый төште. Корчак үз җегетләренә мәгънәле карап алды да, ханның сул ягына барып басты. Мәҗлестәгеләр дә үз урыннарына җайлашты. «Хуш», диде Булат бәк. «Чакырылмаган кунак татардан да яманрак»,
диме урыс? Мәҗлес әһелләре курылып килде. Булат бәк хәтәр сүз әйтте. Ләкин Сөембикә тыныч иде. Булат бәк ут белән уйнаганын яхшы белә иде. Ул нәкъ вакытына кирәкле сүзен башлады. Урыс өчен татар яман. Татар өчен татар яхшылардан яхшы. Бәс чакырылмаган сез безләргә бөек куаныч. Ике як өчен дә рәхәтлек бирде бу сүзләр. Кемдер кымыз салынган кәсәләргә үрелде, кемдер канәгать булып, киерилеп көлә башлады. Янәсе, җил яңгыр шөкер узып китте. Әмма Сөембикә дә, Корчак та кәсәгә үрелмәде. Дөрес, диде Сөембикә. Чакырылмасак та кадерле кунак булырбыз. Әмма чакырылмаган кунак гаскәре безне камап алган бу төндә кымызга кадәр чын дивани мәҗлес узгару гөнаһ булмастыр. Бикә Үтәмеш ханга какты. Улан тамак кыргалап, карышкысын күтәрә төшеп сүз башлады. Мөхәммәд Сафа Гәрәй хан угылы Үтәмеш Гәрәй хан, сүзем. Капка төбендәге дошман явыннан изге казаныбызны саклау өчен җыйналган дивани мәҗлесне башларга гызыр итәм. Ибраһим бакшы авырыксынып кына торды. Күрше өстәлшик янына утырып, кагаз каләм, кара савытын җайлап язарга әзерләнде. Сөембикә мәҗлестәшләр өстенә күз йөртеп чыкты һәм кинәт кырыс тавыш белән сорады. Ни кылабыз, сарай агалары? Өй эчен шомлы тынлык басты. Бу катгый сорау астыртын бәкләр өстенә кылыч кебек эленде. Мәҗлес әһелләренең кайсысы кәсә төбендә калган кымызны шайпалдырырга тотынды. Бәгъзеләре сөлге бизәкләрен җентекләп тикшерергә кереште. Кайсылары мәгънәсез күзләре белән Сөембикәгә карап катты. Тынлык артыкка киткәч, Сөембикә тагын әйтте. Сүзеңне көтәм, бәкләри бәк карашы Булат Ширин. Нургали бәк, син Камай Мирза, син Гали Дәрвиш, син. Бу тынлык авыр иде, дәһшәтле иде. Күрәсең, бу төркем нишләргә икәнен алдан ук сөйләшеп куйган. Карар кылган. Һәм ул карар Сөембикә күңеленә хуш килә торган түгел иде. Шуңа күрә мәҗлестәшләр ни әйтергә дә белми иде. Шул чак Дәрвиш Гали кыюсыз гына сүз башлады. Мөхтәрәм диван агалары, аркадашлар, эшебез мөшкел. Мин сылык ягында. Сүзем тамам. Бу сүзләр авыр тынлыкны бераз җиңеләйтте. Бәкләр бер юлы үзара сөйләшә башлады. Миндә, диде Камай Мирза, сылыктан башка чара юк. Башкалар да сылык сүзен такрарлады. Сез сылык шартларын шамалыйсызмы соң, улы бәкләр? Диде Сөембикә. Иван бездән 100 баш ат, 8 яр, 5 тәпән бал, 1 арба җыфар, кондыз гына таләп итәр дип уйлыйсызмы? Һәр бәк, һәр мирза йортыннан шулай алса да сөйнер идегез. Таләп түгел, талап китәчәк Иван. Шул чак Булат бәк телгә килде. Ханның теләге ни соң? Шуны да беләйек. Үтәмеш Гәрәй хан бер аягы белән икенчесен кашып алды да анасына карады. Сөембикә дәвам итте. Хан сезнең фикерләрне тыңлап бетергәч үз сүзен әйтер. Нургали бәк тамак кырды. Сылык шартлары җиңел булмас, шиксез, диде. Әмма орышны дәвам иттерү мөмкин эш түгел, ханбикә. Юкса халык кырылып бетәчәк. Иванның шартын тыңлап багыйк. Аңа илчеләр күндерик. Сүзем тамам. Сылыктан гайры чара юк, диде Ходай кыл угылан. Сөембикә мыскыллы елмайды. Гаскәр башлыгы орыштан куркамы? Мин башкалар өчен куркам, диде Ходай кыл. Сүзгә Корчак угылан кушылды. Диван агалары, диде ул. Сылык кирәкле шәйдер.
Ләкин кайчак вакытсыз төзелгән сулых орыштан да күбрәк зарар китерә. Иван безгә уңай шартлар куймаячак. Бәс орыш кирәк. Аллага шөкер, бездә куәт җитәрлек әле. Урман эшләрендә атлыларыбыз бар. Казан эчендә эчәргә су, ашарга икмәк җитәрлек. Кулда кылыч, астыбызда ат. Курку хәрәм безгә, ил агалары. Соңгы сүзем шул. Орыш. Тамам. Тагын тынып калдылар. Шират бәкләр бәге Булат ширендә иде. Ләкин ул сүзен әйтмичә байтак вакыт утырды. Ниһаять, ул сүз башлады. Улуг диван агалары, диде ул. Моңарчы Казаныбызның бу хәлдә калганы булмады. Борынгы камалышларда көчләр тигез була иде. Бүген без Харикылгада бер куркыныч мөхиттә калдык. Дошман көчле, ут шагарлары, туплары бихисап. Бу куәткә карышырлык шарабыз юктыр. Орыш файда бирмәячәк. Без кырылып бетәчәкбез, әстәгъфируллаһ, Худам сакласын. Мал бәрабәренә Казанны, халкыбызны саклап калыш кирәк. Тамам. Хәзер ханның фикерен тыңлап багыгыз, диде Сөембикә. Арча кырында, Әмәт тауы артында Гаяр угланнар гаскәре тора. Казан эчендә Кыршак углан каһарманнары, Худайкыл угланда 20 мең кылыч, тупларыбыз тизек, дарыбыз бас тулы, пешән башак абзарда сугыш орыш җылкыларыбыз җитәрлек, шөкер. Казан бу хәлдә дошманга тез чүкмәс. Сарай агалары. Каршыбызда көз. Тагын бер айдан салкын яңгырлар башланачак. Мәскәү гаскәре түзмәячәк, чигенәчәк иншалла. Сез сулых та сулых дисез. Әмма Иван сулых шартларын шулай куячак ки, бу сулых шәһәр капкаларын ачып, Казан казнасын таларга дошман гаскәрен кертү белән бәрабәр булачак. Иван тау ягын тулайым таләп итәчәк. Бөтен казна диячәк. Хараж малын тулысы белән алачак. Бәкләрнең җиреннән, урманнан икмәк, кеш сусар, җыфар кондыз, тәпән-тәпән бал турыдан туры Мәскәүгә китәчәк. Казан җире савым сыйыр булып Мәскәүгә буйсыначак. Мәскәү безне гасырлар буе имәчәк. Менә нинди сулых әзерлисез сез, ил агалары. Бу кыллык. Кыл буласыгыз киләме? Мул буласыгыз киләме? Мур буласыгыз киләме? Орыш, дим мин. Орыш, диван агалары. Кырылырбыз, әмма исән калганнарыбыз ирекле калыр. Ханның соңгы сүзе шулдыр ки, актык тамчы кангаша орыш. Изге сугышта шәһид китү һәр мөселман өчен улуг бәхет. Углан башлыклары, Кыршак, Худайкыл, гаскәрне әзерләгез. Булат Бәкширин, барша имамнарга җиткерелсен. Бүген җомга намазында диван мәҗлисенең кадгый карарын һәм ханның фәрманын барша халыкка әйтсеннәр. Туплар бетсә ук белән, уклар бетсә таш белән, таш бетсә баш белән орышачакбыз. Хәерле сәгатьтә. Сүзем тамам. Төнге мәҗлис таралганда таң атып килә иде инде. Кайдандыр ерактан гөрелтү ишетелә. Ханбулын ягыннан Иван гаскәре булакка таба күчә дип уйлады Сөембикә. Кашу. Бу вакыт Иван ыстанында воеводалар хәрби киңәшкә җыйнала иде. Киңәшмә башланырга торганда, воевода Петр Туров рөхсәт сорарга да онытып, шатыр эченә атылып керде. Ул ут капкандай кычкырды. Иван Васильевич, тау ягы татарлары белән Ширмеш укчылары Арча кырына килеп җиттеләр. Әмереңне көтәләр. Воевода Алексей Ершов әйтеп куйды. Тау ягыныкылар куркыныч, сугышчан халык.
Әмма алар жай саклап, капка ачылуга бәреп кирсә, ягъни Казан ягына качса, Сөембикә гаскәренә никадәр кылыч өстәләчәк бит. Кыенга туры киләчәк, Иван Васильевич. Сынап карарга туры килер, диде Иван. Сынап карарга. Ширмеш укшыларында, тау ягы татарларында Казан капкасыннан чыккан Сөембикә гаскәренә каршы җибәрергә кирәк. Бер генә христиан да бу урышка катнашмасын. Катнашмасын. Иван кул селтәде. Бу Петр Туров белән Алексей Ершовка «Моны сезгә йөклим» дигән әмер иде. Ике воевода шатыр ишегеннән үк ияргә кунып, арча кырына таба чабып китте. Алар килеп җиткәндә, тау ягыныкылар сугышка әзерләнеп беткән иде. Ләкин арча капкасыннан бер генә сугышчы да чыкмады. Бүтән көч хан капканы, аталык капкасын, төмән капкалары, Нургали капкасын сакларга куелган иде. Камаучылар татарларны арча капкасыннан кырга алдап чыгару хәйләсенә керештеләр. Бу яктан да татарча, дивар манарадан да татарчалап кычкыралар. Чыгыгыз, куркаклар! Арча кырында арышабыз! Диләр тышкы яктан. Аларны исә ички яктан килегез, йөрәгегез җитсә! Дип үртиләр. Берәрсе тузлырак сүз әйтсә, үз ягы акырып көлә. Телшән кеше аның саен канатланып, хәтәр сүзләр яудыра. «Hey!» дип кычкырды манара бактаны. «Ничә дуңгыз кылагы өчен безне урыска саттыгыз?» Шулай үчекләшә торгач, тау ягыныкылар капкага хәтле чаптырып килеп өстәгеләргә ук аттылар да кире чаптылар. Өстәндә ук яңгыр яуды. Беренче һөҗүмдә жан бирүче 2 ат, 6 ширмеш мәете ятып калды. Атсыз калган 2 ширмеш калкан, сагадак белән башларын каплап кире йөгерделәр. Өстәгеләр сызгыра, тау ягыныкылар тизрәк дип акыра. Шул чак бактан җир яры бакырды. Теттермә! Укнык артындагылар йөзләп кеше бер юлы калыкты да 2 җәяүлегә бер артлы 5-әр ук атып кире яшеренде. 500 ук 5-кә хәтле санаган арада 2 ширмешкә таба болыт булып очты. Ихтимал, алар теткәләнеп беткән булгандыр. Шулай 3 тапкыр кытырту һөҗүме ясалгач, бактаннар Кыршак угланга шапкын җибәрделәр. Кыршак углан күп уйлап тормастан 500 кешесе белән арча капкасына күчте. Ширмешләр яңа һөҗүмгә ыргылгач кына капкалар ачылып китте дә, Кыршак углан гаскәре ургылып чыгып, тау ягыныкыларның маңгайына барып кирде. Алар моны көтмәгән иде. Хәтәр һөҗүмнән куркып, кайсы кая кача башлады. Яу кырында бихисап дошман мәйетләре калдырып, Кыршак гаскәре капкага томырылды. Петр Туров белән Алексей Ершов атларын калку җиргә туктатып, бу хәлләрне карап тора иде. Татарларга нәфрәтле бу 2 башкисәр Кыршак яугирләренең каһарманлыгын күреп тын калды. Ул арада капкалар тагын киерилеп ачылды да Кыршак килеп чыкты. Аның артыннан атлылар туташ ташкын булып дошман явына ыргылды. Тау ягыныкылар кабаттан һөҗүмгә тезелеп өлгергәннәр иде. Курку белмәс җегетләр ташкынын күргәч, аларны каушау шаукымы биләде. Яуга каршы яу булыргамы, әллә кирегә шабаргамы дип торганда, төрле буйрыклар бергә буталды. Алга! Артка! Урыннан ат! Бер өлеш ширмешләр Кыршакка таба йөри башлады. Бер өлеше үз урынында таптана калды, бер өлеше кашып китте. Ул арада Кыршак углан дошман уртасына бәреп кирде дә, 2 кулына 2 кылыч тотып, дошманнарын шаба турый башлады. Аның аты да үзәңге белән типкәнгә борылып йөрергә өйрәтелгән иде. Уйнап торган ат, яшен кебек ялтырап торган кылыч янына дошман сугышчылары якын килә алмады. Аның уң ягын Сатый Мирза, сул ягын Тәүбәк, арка ягын Хәтәр углан саклап сугыша. Угланнар үзләре дошманга кылыч силти, үзләре күз кырые белән Кыршакны күзәтә. Алгы гаскәр белән эшне бетергәч, Кыршак углан каушап калганнарны туздырып, кашучыларны куа ыргылды. Кушу ераккарак китте ахрысы. Петр Туров белән Алексей Ершов арыган сугышчыларның кайтыр юлына пускын гаскәрен чыгарды. Кыршак углан моны көтмәгән иде. Кинәт туктады. Янындагы 2 быргычысына нидер әйтте. Быргычылар 2 төрле тавыш белән уйнарга тотынды. Кыршак угланны 20ләп җегете белән калдырып,
Кайтып килүче гаскәр кинәт икегә аерылды да, пускын гаскәрне әйләнеп, арча капкасына керергә ниятләде. Дошман гаскәре аптырап тыела төште. Кыршак угланны камаргамы, әллә икегә аерылып шәһәргә ыргылучылар каршысына төшәргәме? Дошманнар нидер акырырга тотынды. «Кушчак!» диләр бугай. Кыршакны әсир итәргәме, үтерергәме исәпләре. Быргычлар тагын ике тавыш белән кычкыртып алды. Шуны гына көткәндәй, Кыршак углан 20 җегете белән кырт борылып, артка таба шабып китте. Пускын гаскәр «А-лю-лю-лю!» дип кычкыра сызгыра, тулайым алар артыннан ыргылды. Икегә аерылган Казан атлылары исә кинәт борылып, тегеләрнең изенә төште. Шул чак дошман гаскәре эчендә «Камалышта!» дигән иләмсез куркынган аваз яңгырады. Пускыннар артта ни бар дип борылганнар иде, Кыршакныкылар аларны турый башлады. Башсыз калган гәүдәләр бермәл ат өстендә шабып йөрде дә, муеннарыннан кан сиптереп егылып төшә тордылар. Петр Туров белән Алексей Ершов бик ләззәтләнеп, иркенләп карады бу суешны. «Собака собаку грызет, а хозяин суп жует», диде Алексей Ершов. Бу кырышта Кыршак угланныкылар 1000гә якын дошманны үтереп, 150 әсир алып, арча капкасына кайтты. Исән калган ширмешләр, тау ягы татарлары качып бетте. Кыршак угланның зур җиңүе иде бу. Җиңүен җиңү дә, Кыршак үзе моңа куанмады. Узган елгы орышта ул шушы кешеләр, ширмеш дуслар белән иңгә-иң, аркага-арка урыска каршы орышып, Казанны саклап калган иде. Бу юлы алар бер-берсенә кылыч чапты. Күпме көч-куәт үзара кырышка китте. Әгәр дә шул ширмеш батырлары белән берләшеп, уртак дошманга бәрсәң, юк шул, заманалар үзгәрә, дус халыклар дошманга әверелә, хуҗа алыштыра. Арча ягы чуашлары да Иванга кушылды. Гомер буе Казан иленең иң яхшы урманчылары, игенчеләре булган, Казан өчен утка суга кергән чуаш дуслар да иң авыр чакта сугышчылар азайганнан азая барганда, Казаннан аерылып, Иванга буйсындырып баш орды. Мәңге тугры булырга, мәңге Казанга каршы орышырга ант иштеләр. Беренче сәгатьтә үк буларга Иван бик олы эш йөкләде. Чуаш укчылары Казан капкасына якын барып, Кыршак углан белән турыдан-туры сөйләшергә тиеш иде. Иван кушканча чуашлар аталык, төмән капкаларына якын килеп кычкырдылар. «Эй! Кырымнан килмешәкләр! Нигә сез олы патшага буйсынмыйсыз?» диделәр. «Капкаларны ачыгыз!» Кыршак углан капкаларны кинәт ачтырды. 3 капкадан атлылар ургылып чыкты да, чуашларны турап салды. Бик сирәкләре генә качып кытылды. Шушындый кан кыйгыч орышлар бихисап булды. Казан эчендә яуга йөрерлек ирләр кимегәннән кими барды. Мәскәү гаскәре китәргә уйламый да. Шундый шомлы көннәрнең берендә Казан эчендә Кыршак угланга каршы бик зур фитнә купты. Сон ягыннан кырымлылар бик аз калганлыктан Булат бәк итлеген ашыктан ашык эшли башлады. Аның: «Кырымнар аркасында харап булабыз. Иван кырымнарга үч итеп сугыш башлады. Кырымнарны суйсак, Иван безне ярлыкар» дигән сүзләре күпләргә тәэсир итте. Кайный Казан каласы. Кайнаталар Казан каласын. Тышкы яктан дошман гаскәре Казан астына ут яга, эчке яктан фиркаләр кайната. Тәхеттә хан булса да булгана Казан. Тәхет бушаган чакта да булгана. Бу булганышны тагын да булгатырга тырышучыларның берсе Бәкләр бәге Карашы Булат Ширин иде. Булат бәк Ширин төрки-татар, ислам-мөслим дөньясын уч төбендә тотучы нәселдән иде. Кайсы ханлыкны алма, анда 4 карашының берсе Шириннәрдән. Һәр мәмләкәт тәхетенең бер баганасы Шириннәр. Кырым ханнарын камчы сабына бастырып биетүче нәсел Шириннәр. Алтын бәркәне бармакта бетерүче Шириннәр. Бишара Касым ханлыгында да ханнан алда сөйләүчеләр Шириннәр. Бәс, бер Шириннең теләге, бөтен Шириннең теләге.
Булат бәк ширин, бәкләри бәк булып ничә ханны үз кубызына бейтеп килде. Мөхәммәд Әмин хан да мәрхүм, Мамык хан да мәрхүм, Габдел-Латиф хан да үлде, Шах Гали хан да кулды, Сәхиб Гәрәй хан да качты, ә Булат бәк ширин, исән. Ханнар киләчәк тә китәчәк тә, ә Булат бәк ширин, тәхет янында калачак. Вижданым гына кумашау ясый, ди ул үз алдына. Нәселем Шыңгыздан булсамы, ике дә уйламый тәхеткә шумар идем. Дала шәүлегәне Сөембикә ханбикә, әллә Сафа Гәрәйнең җитлекмәгән токымымы хан торыр? Үтәмеш түгел, бикәш тора, диде бәк. Төнле өймә басып керә башлады. Моннан ары керә алмас. Мин үз дигәнемне башкарачакмын. Казан тәхетен яуларга берәүсенең дә хакы юк, ди Гәүһәршад бикә. Мәскәүнең дә, Касыймның да, Кырымның да, Нугайның да өлеше юк бу йортта. Абзам Әмин ханның ир баласы булмады. Борынгы бабам Шыңгыз тукымы Улуг Мөхәммәд ханның ир нәселе шунда өзелде. Абзамның хатыннары үшән сыйырлар. Тәхет варисы булырлык ичмасам бер угыл да табып бирә алмадылар. Син Шыңгыз булмасаң, мин Шыңгыз. Юк, Булатҗан. Үзем исән чакта ата-бабам тәхете ятлар астында булмас. Шулай сөйләнгәндә Гәүһәршад бикәнең күзләре акая. Ул буыла башлый, авызыннан күбек күренә. Бикә бихуш булып егыла. Аның бу кыланышыннан Булат бәк үзе дә шүрли. Бираздан бикә айнып тора, күзләре урынына утыра. Шул чакта бикә ни әйтсә дә, Булат бәк риза. Ни кушса да үти. Бәк үз хатыны каршында ихтиярсыз. Бикәнең карашы бәгырьләргә үтә. Сүз белән түгел, күз белән ул иренә буйыра. Шул буйрыкны үтәмәү мөмкин түгел. Бу юлы да шулай булды. Бикә тартышып туктагач, бераз йоклап алды. Аннан соң салмак кына торып, шак ишетелерлек итеп, әмма ишетми калмаслык итеп, катгыян әйтте. Кыршак угылан, диде. Ул булмаса ханбикә ни кылыр? Бер ни кыла алмас бәгем. Бер кырымлыны үтергәннән һич ни булмас. Уңай вакыт, сугыш вакыты. Булат бәг өчен арба ватылса утын, үгез үлсә ит иде. Бар да ачык. Казанлылар белән кырымлылар никадәр генә батыр атышмасын, Казан җиңеләчәк. Иван бөтен илне басып алачак. Кыршак угылан белән җегетләрен тотып, Иванга бир. Ах, бикәм, диде бәк. Кыршакны тере килеш алу булмас эш, бикәм. Алайса, бөтенесенең башын кисеп, Иванга төяп җибәрергә дә сылык төзергә кирәк. Казанны башкача саклап булмый. Төн төшүгә тагын астыртын бәкләр җыйналды. Бу юлы алар бөтен саклык чарасын алдан күреп, һәр җиргә ышанычлы сак куеп, эшне коры тотарга уйладылар. Алар Кыршак угылан белән аның тугры җегетләрен таң алдыннан өйләренә бәреп кереп, үтермәкче булдылар. Бәк шымчылары арасында Сөембикәнең бер ышанычлы кешесе бар иде. Шул таң алдыннан суиш булачагын Сөембикәгә хәбәр итте. Хәл мөшкел иде. Кыршак угылан Казанда калса, аңа каршы сугыш булачак. Көчләр тигез түгел. Иван белән Булат бәк берләшсә, аларны кырып салачаклар. Казаннан качып, Нугай Кырымга йөреп, гаскәр туплап, Мәскәү гаскәренең артына төшү иң мәхкүле дип хәл кылдылар. Һәм суеш башланырга 2 сәгать кала, 7 төн уртасында Кыршак угылан белән 300 җегет хатыннарын, балаларын калдырып, Алабуга капкасыннан шыпырт кына чыгып качтылар. Бик озак баргач, куучылар юклыгына инангач, гаскәр сулыш алырга туктады. Бар булсын угылан үз алдына сөйләнгәндәй әйтте. Бөтен кишүләрдә Иван каравылы тора. Һәр кишүдә 1000нән артык мылтыкчы. Нишлибез соң? Диде Кыршак. Кай якка китәбез? Озакламый сизенәчәкләр. Булатныкылар да, Иванныкылар да куа чыгачак. Торгын угылан әйтте. Нократ ягында сак сыйык булырга тиеш. Ул яктан Иванга куркыныч юк. Ул Нугай Кырым юлларын саклый. Лаеш кишүенә җиткәнче үк безне камап алачаклар.
Димәк, Ныкрат Алабуга юлы кала, диде Кышчак. Иң дөресе, диделәр огланнар. Сөйләшмичә, атларны ашыктырмыйча гына Алабуга юлына төштеләр. Көндезләрен урман эчендә йоклап, төннәрен алга йөрделәр. Чыннан да, Алабуга Ныкрат юлында урыслар да, урыс яклы чуаш чирмешләр, татарлар да юк иде. Таң алдыннан Кыршак угланның качып киткәнлеге турындагы хәбәр таралды. Шул сәгатьтә үк Иван да бу турыда белде. Дөнья купты. Сугыш тукталды. Казан карышмый иде инде. Булат бәк тә, Иван да Кыршакны куарга 3 юлдан гаскәр юллады. Иван өчен бу хәбәр бер яктан сөенечле иде. Казан рәхбәрсез калган. Икенче яктан, ул Кыршакның качып котылуыннан, аның Нугай Кырымнан куәтле гаскәр алып, хәтәр һөҗүм итүеннән курка иде. Тереләй алыгыз, тереләй, диде Иван. Кыршак өчен саф алтын белән түлим. Дәрәҗә бирәм, 10 елга салымнан азат итәм. Һәр христиан Кыршак углан кебек сугышса, без бөтен дөньяны әллә кайчан яулаган булыр идек инде. Кыршак миңа хезмәткә керсә, мин аны уң кул якка утыртып, уң ягымда йөртер идем. Тереләй тотыш кирәк. Шул чак Иван шатырына Булат бәк шапкыны Жонай Мирза ишелеп керде. Улуг бәк Булат, Ширин әйтте. Кыршак углан 300 кешесе белән Алабуга юлына төшкән, диде. Дөрес, диде Иван. Кырым юлыннан китсә, ул Кыршак булмас иде дә. Ул кишүдә кем тора? Дип Иван якыннарына дәште. Ныкрат кишүендә Бәхтияр Зюзин, Иван Васильевич, диде Алексей Ершов. Тиз, диде Иван. Суюрга башлык белән Федька Пахловны чакыр. Күп тә узмады, ишектә чакырулы суюрга башлык Пахлов пәйда булды. Иван сәлам урынына сүз башлады. Сезгә бик олы эш йөклим. Мин әйткәнчә башкарып чыксагыз, олы бүләкләр алырсыз, кызганмам. Суюрга башлык үзенең атлы укчылары белән, син, Федор Пахлов, кылычларың белән Кыршактан алда Ныкрат кишүенә, аңа өлгермәсәгез, Алабуга кишүенә барып җитәргә тиешсез. Бөтенесен кырырга мөмкин. Әмма Кыршак миңа тере килеш кирәк. Кыршак углан алга да, арка якка да унар-унар яугирдән каравыл куеп йөри иде. Ныкрат кишүенә җитәрәк, алгы унлыкның бик каты чабып кире килгәне күренде. Бер хәтәр хәл булганы абашык иде. Кыршак углан гаскәрен туктатты. Бар булсын бәк килеп җитәр җитмәстән кабаланып. Анда, кишүдә бик күп гаскәр, диде. Татарлар да, урыслар да, чирмешләр дә тулган. Күпме? 500, 1000, диде Кыршак углан. 3000 бар да бар, диде бар булсын бәк. Күбесе кафир, барында да ут чагар. Ул арада арка унлыкта шаптырып куып җитте. Бу унлыкта Ишмөхәммәд Мирза башлык иде. Арттан урыслар килә, диде Мирза. Күпме? Диде Кыршак углан. 1000 шамасы, диде Ишмөхәммәд. Эш уңайдан түгел, диде угланнар. Нишлибез? Кыршак углан әйтте. Вакыт тар, диде. Уңга кереп, Шулманга чабарырга. Урманда саллар ясап, Шулманны кишәргә. Башка юл юк. Йөзә белгән үзе йөзеп чыгар, 300-бездән 3 кеше булса да исән котылырга тиеш. Ул кинәт сүзен үзде. Аның йөзе үзгәрде. Ул салмак сабыр гына өстәде. Бер кеше булса да Шулманны чыгып, Кырымга җитәргә тиеш. Ул кеше җитә алмаса, менә бу хат җитәргә тиеш. Кем яхшы йөзә? Мин, диде берәү. Бу сулыш атлы яшь углан иде. Кыршак углан аңа су үтмәслек итеп тегелгән тире букчага салынган хатны бирде. Алтын-көмеш акча салынган кытыйчыгын угланга тапшырды. Атың үлсә, ат алырсың. Үзең үләсе булсаң, кеше яллап хатны Сәхип Гәрәй ханга җиткезерсең. Гаскәр тар сукмактан уң кул як урманга кирип китте. Кашкыннар озак ерак йөрде. Туктап хәл алдылар.
Атлар яфрак, үлән ашый, әдәмнәр аш. Кашканда ашык-пошык кына салган ләваш, салкын ит кисәкләре күптән бетте. 5нче көн аш йөриләр. Угланнарның тапканы җиләк каба, кемдер учлап сәрдә юкә яфрагы ашый. Алар Шулман ярына чыкканда таң аткан иде. Ярның сөзәк урынын эзләп табып, яр урманында бүрәнәләр кисеп, аска тәгәрәтә башладылар. Эш гаять авыр, бик әкрен бара. 300 угланга ни бары 2 балта алганнар. Дала ялан җегетләренә урман кисәргә туры килер дип кем уйлаган? Нечкәрәк бүрәнәләрне алмашлап кисеп, сал бәйли башладылар. Ашыгышлыкта Сөембикә биргән аз-маз хәзинәне һәм йөзә белмәгәннәрне төяп, кылга, ишкәк сыман нәрсәләр юнып, беренче салчыларга тоттырдылар. Атларның тизгеннәрен салга тактылар. Салга сыймаган йөзә белер-белмәсләр ат койрыгына тотынды. Саллар ярдан аерылганда күке кычкырганы ишетелде. Кыршак углан сагайды. Күкедән соң ук сандугач сайрап алды һәм янә 3 тапкыр күке кычкырды. Бу каравылның афат хәбәре иде. Ул арада сызгырып хәбәр бирүчеләр дә урманнан яр кырыена атылып чыктылар. "Ике яктан да гаскәр йөри", диде салдагы яшь углан. "Безнең эздән." Мәсьәлә ачык иде. Салдагылар яр буйлап килүче дошманны алдан күргән. Эшне аңлаган иде. Сулыш углан сал уртасына басып, тамак киереп, "Яр буйлап яу килә!" дип кычкырды. "Тизрәк, тизрәк!" дип кычкырды кызчак углан. "Без урышабыз, сез тизрәк ишегез!" Кылгалар, ишкәкләр тизрәк кыймылдый башлады. Кызчак 280 кешесен икегә бүлеп, "Бар булсын белән торгын бәкләр яр буендагыларны мин урманнан чыкканнарын каршы алам", диде. Яр буйлап килүче дошман бер юлы йөзләп утчагар мылтыктан сал өстендәгеләргә ата башлады. Ядрәләр шупырдап суга сибелә иде. Кыршакныкылар урманнан чабып чыккан һәр урысны кылычка ала торды. Бар булсын белән торгын кешеләре яраланган арысланнардай меңләгән мылтыкчыга ябырылды. Сал ягындагы су баганалары кими төште. Салдагы берничә углан яраланып суга егылды. Саллар уртасында да жансыз гәүдәләр бар иде. Яр буенда да сугыш кызганнан кыза барды. Бәхтияр укчылары булыт ук ата, каршы якта ук белән җавап кайтара. Бар булсын ничәнче тапкыр угланнарын кургаш ядрәләргә укларга каршы әйдәде. Угланнар азайганнан азая. Исәннәре дә һәр һөҗүм сайын җәрәхәт алып кайта. Дистәләгән батыр угланнар ат югалтып, яра алып әсир төште. Бар булсын батыр саллар ягына күз салды. Ишкәкчеләр бик аз калган. Бер сал үз иркендә салмак кына агып бара. Өсте тулы мәйет. Икенче салда әле җанлылар бар. Икәүме-шәүме. Бар булсын соңгы һөҗүмгә 15ләп кенә җигет белән китте. Аның уң кулбашына кургаш ядрә тиде. Кулыннан сөяк саплы җан дусты сөекле кылычы төшеп китте. Уң кулы ихтиярсыз салынды. Шул мәлне үк ул дошман өйре уртасында калды. Терек булсалар да, угланнар сугыша алмый иде инде. Алар арасында җәрәхәтләнмәгән кеше юк иде. Буларны аркан буга ургытып бәйләп ташладылар. "Салга!" дип кычкырды Федька Пахлов. "Салга!" диде Бәхтияр. "Теттермә ясарга!" Яр буе гаскәрендәге мылтыкчылар тезгә төшеп, татар җәяшләре аяк үрә дә, яр өстеннән дә салдагыларга бер юлы атарга әзерләнде. "Ат!" дигән буйрык яңгырады. Бәхтиярныкылар бер тын алып чыгарган арада 500 ук, Пахловныкылар 1000 мылтык атты. Яр буен төтен, сөрем каплады. Шулман өстенә ук болыты эленде. Уклар да, ядрәләр дә бер ноктага, салга төбәлгән иде. Сал өстендәге хәрәкәт туктады. Бер углан аяк үрә басып, киерелеп, сыны катып торды да, аркасы белән суга ауды. Салда калган мәйетләр дә тегүче кулындагы мендәрчеккә кадалган 100 энә кебек уклар белән шорланган килеш хәрәкәтсез ята.
Бар булсын, тілгәләнеп біткән иң башыннан шаулап кан акса да, шулман суга беренче сал ягына иңрәеп, шикрәеп карый. Бұғаулы сул кулының иң башы белән уң күзенә агып кергән канлы әше тирне сөртеп, янә су өстенә бага. Хәзинә төялгән беренче сал ихтиярсыз гына түбән таба агып бара. Хәзинә капчыгы өстендә аркылы-торкылы гәүдәләр ята. Шулманның теге як ярына таба өчәү йөзә. Берсе бик тиз бара. Арттагы икәвесе бер-бер артлы янәшә, акрын йөзәләр. Дошманнар укларын, ядрәләрен шул өчәүгә күчерде. Ләкин ядрәләр аларга барып җитми, суга төшеп шума. Беренче йөзүче ярга чыкты. Бу ат иде. Хайван калтыранып дерелдәп, өстеннән суны койды да, яр үләнен шимши башлады. Арттагы йөзүчеләр дә ярда аякландылар. Булар Сулыш углан белән аның Җир-җимер исемле аты иде. Сулыш Җир-җимер койрыгына ябышып йөзгән икән. Димәк, ул да каты җәрәхәтләнгән. Сулыш бәй бер кулын күкрәгенә тотып, беренче чыккан ат янына килде. Менә ул тезгенне шишеп, озынрак бауга бәйләде. Бауның ұшын Җир-җимер ияренә такты. Үзе салмак кына, көчкә генә Җир-җимергә атланды. Сул кулы һаман күкрәгенә кысулы иде. Сулыш углан бу як ярга борылып карады да, атлары белән шаукалыкка кереп югалды. Хуш, бәхил бул, дип пышылдады бар булсын. Кырымыма сәлам күндер. Хуш, Сулыш бәй батыр. Кайтып җитә күр, Сулыш бәй туган. Кырымыбызга, сөйлә туганнарыбызга, ничек орышты кыршакныкылар диң. Сөйлә. Онытмасын безне халык. Онытмасын. Кыршак угланның да хәле мөшкелдән мөшкел иде. Алар башта эздән килүче дошманны бик күп кыра торды. Әмма арттараклар урман эченә таралып, агачларга посып мылтыктан ата башлагач, хәл үзгәрде. Яландагы атлылар еракка, ядрә җитмәс арага чигенде. Кыршак ярсып сүгенде. Мылтыклылар атларына качып якыная, ата. Кыршакның чигенергә урыны калмады. Кыршак «Ор!» дип кычкырды да, кылыч һөҗүменә күчте. Урысларның бик күп аты үлде, яраланды, мылтыкчылар урманга кирип качты. Татар атлылары аларны куып җитеп күбесен кырып бетерде. Ләкин урман эчендәгеләр якын килгәннәрне мылтыкка ала башлады. Кыршак бик күп атлар, угланнарын урман янында калдырып кире чикте. Шулай тәбегә эләккән кебек урыша торгач, Кыршак янында корал тотарлык нибары 20-30 яудир калды. Аларның да байтагы атсыз, күбесе яралы иде. Кыршак угланның уң тез күмәче ядрә тиеп шәрдәкләнде. Урманнан бик күп кафирләр бер юлы чыгып, аларга аркан ташлады. Ул арада яр буендагылар килеп, Кыршакның суга сикерү юлында каплады. Урман авызы яр буе тулы, мәйетләр дә мәйетләр, атлар да атлар. Кыршак углан кайырылып Шулман өстенә карады. Аның йөрәге жулдап китте. Шулман гамсез генә ага да ага. Солларның берсе күренми, мөгаен агып киткәндер. Икенчесен бер өер урыс тимер ыргаклы аркан ыргытып ярга чыгарырга маташа. Димәк, хәзинә дошман кулына кирип бара. Арканчылар ниһаять салны электереп ярга чыгардылар. Аркылы-торкылы яткан мәйетләрнең күн итек-читекләрен, кылыч хәнҗәрләрен салдырып алдылар да, үзләрен суга этеп төшерделәр. Мәйетләр бер бата, бер калка йөзеп китте. Шул чак яр буендагы бугаулы угыланнарын күрде Кыршак. Алар унау иде. Канга баткан бар булсынны ул чак кына таныды. Аларның карашлары очрашты. Кыршак углан карашы белән тилмереп сорый. Сулыш бәйне үтерделәрме, әллә ул да суга баттымы? Бар булсын углан ишетелерлек итеп. Җир-җимер белән чыкты, диде. Кыршак угланның әрнүле чырае яктырып китте. Шул мизгелдә үк аның йөзен каты әрнү каплады. Җиңелү әчесе дә, тезенең әрнүдә бер юлы сызлану булып биткә чыкты. Шәрдәкләнгән аягы белән йөгереп, кашып китәр дипме,
Әллә Иванның буйрыгын арттырып үтәр өченме, бишара кыршакны селкенмәслек итеп бау белән урап бәйләп куйдылар. 46 кешене, авыр җәрәхәтле әсирләрне арбаларга төяп, Нократ кичүенә алып килделәр. Кичүдә аларны Иваннан килгән шапкыннар көтә иде. Әсир төшкәннәрне, кыршак угланны Казанга кайтарып тормаска, су юлы белән туры Мәскәүгә озатырга. Иван кайтканчы тере килеш зинданда сакларга диелгән иде алар алып килгән буйрыкта. Арбадан төшереп көймәгә утыртканда, Бәхтияр Динсатар кешеләре кыршак угланның авыр гәүдәсен капшык күтәргәндәй җиргә тияр-тимәс сөйрәп алып киттеләр. Авыртуга түзмәстән, кыршак аскы иренен тешләп, күзен шытырдатып йомды. Бар булсын углан кинәт яшелле тавышы белән акырды. «Дуңгыз кулаклар! Ипләбрәк!» диде. Бәхтияр бар булсынга карап елмайды да, кыршак угланның яралы аягына типте. Кыршак шырайын сытып, үкереп ыңгырашты. «Бәхетсез яр!» дип акырды бар булсын. «Алладан курык! Динсез бәндә!» Федька Пахлов яр өстеннән көймәләр янына сикерде. Ул кишу каравылы тәрәзәсеннән мондагы хәлне күзәтеп торган иде ахрысы. Килә-килешли Бәхтиярның борынына табанчасын терәп. «Маңгайыңа ядрә аласың киләме әллә?» диде. «Кыршак углан юлда жан бирсә, жаныңны үзем алам. Бөтен тукымыңны тураклаячакмын. 46 угланның 46-сы да Мәскәүгә исән барып җитәргә тиеш. Үзең белән бер табактан ашат. Аңладыңмы? Шиш кыршак бавын. Ул бер кайда китә алмас». Бәхтияр теләр-теләмәс кенә «Харуш» диде дә көймәдәгеләргә әйтте. «Авыр җәрәхәтлеләрне шишегез». Каргыш. Кыршак углан киткәч, Казан бишара хәлдә калды. Сугыш тукталды диярлек. Атлы гаскәр җитәкчесез калгач сүлпәнләнде. Кодайкыл углан Казанны саклау идарәсен үз кулына алса да, кыршак киткәч бер генә тапкыр да атлы гаскәрне дошманга каршы алып чыкмады. Урыс гаскәре һәр көн сайын 5-6 тапкыр калага һөҗүм итә. Аларга каршы диварлар өстендәге үсмерләр генә ук ата, таш яудыра иде. Сугышырга алгысып торучы яугирләр күп, ләкин аларга дәрт бирердәй яу баш юк иде. Кыршак углан китеп бер атна узгач, Сөембикәгә әче хәбәр килеп иреште. Нократ кичүеннән астарак, Шулман ярында кыршак җегетләрен кырып бетергәннәр. Имеш, Бәхтияр Динсатар урыска ялагайланып, җәрәхәтле кыршакның башын чабып үзгән. 50ләп угланны әсир итеп, Мәскәүгә озатканнар. Хәзинә белән Сәхип Гәрәй ханга аталган хатның язмышы турында бер сүз дә әйтүче булмады. Барысы да дошман кулына төшкән дип уйлады Сөембикә. Кыршакның үлем хәбәре Сөембикәне аяктан йыкты. Җангалинең фаҗигасы аның өчен иң беренче олы кайгы булды. Сафаны шымчылар агулагач, шуннан да олы кайгы булмас сыман иде. Әмма кыршак угланның үлүе, хатның дошман кулына төшүе алдагы фаҗигаләрдән дә хәтәррәк иде. Җангали вафаты тол калу хәсрәте генә. Сафа Гәрәйнең үлеме мәңге төзәлмәс ярасы. Кыршак угланның бетүе, Казанның бетүе иде. Хат югалса, Нугай да, Хаҗи Тархан да, Кырым да ярдәмгә килмәячәк. Карар нык иде. Сөембикә даладан иярә килгән 10 ахирәтен үз йортына җыйды. Ханбикә кайгысыннан арынган, ул бик нык үзгәргән, кырысланган, иреннәре кысык, күзләре ут яна, сүзе салмак, әмма катгый иде. «Ахирәтләрем», диде Ханбикә.
Нәргәтай да калган ахиретләрдә аңлаган иде инде. Сөембикә аларны яңадан иярергә чакыра. Ахиретләрем, һөнәрегезне күрсәтер чак килеп җитте. Әтәш гайрәтсез булса, тавык әтәш булып кычкыра. Әмма әтәш булып кычкырган тавыкны суе башыйлар. Сез ризамы? Ахиретләр әллә качан риза иде инде. Бу Хәйбәр тарлавыгындагы харамиләр генә түгел, бу Исмәгыйль Мирзаның үшән барымташлары да түгел. Капка төбендә усал, куркыныч, аяусыз дошман тора. Әсир төшкәннәрегез дә булыр, шәһид киткәннәр дә булыр. Хәер, яуда үлү дә безнең максат түгел. Җиңәргә кирәк. 10 кыз 150 мең кафирнеме? Диде Сөмбелтай. Сөембикә көлде. Дөрес, Сөмбелтай, диде ул. Йомшак кына, соңра кинәт кырысланып. 10 җен кызы Казан эшендәге 30 мең яугирне уятса, һич шиксез дошманны җиңәчәк без. Ахиретләр йөрәгенә яу дәрте кергән иде инде. Төн буе яу яраклар әзерләделәр. Сөембикә 4 төрле корал алырга боерды. Ук җәя, сөңге, кылыч, бил хәнҗәре. Урышның хәтәр булачагын барысы да аңлый иде. Дошман ук җитәр арага кергәч, иң башта ахиретләр ук атачак. Уклар беткәч, алар сөңге һөҗүменә атылачак. Сөңге үз эшен башкаргач, кылычлар кыныдан чыгачак. Кылычсыз калганда бил хәнҗәре эшкә тотыначак иде. Дошманнар артык кыю иде. Кырчак углан киткәннән бирле алар азынды. Һич курыкмыйча, кала диварларына якын килеп, мылтык ук аталар да кире элдерәләр. Бүген дә дошманнар күнегелгәнчә эшләделәр. Шатыр-шутыр мылтык шартлатып, ук аттылар да кирегә борылдылар. Шул чак Сөембикә капкачыга «Аш!» дип кычкырды. Аталык капкасы ачылып китте. Ахиретләр ургылып тышка чыкты да, атларын бар көчкә куалап, дошман артыннан куа китте. Бара барышлый алар куып җиткәннәрнең башына, муенына кылыч ора башлады. Эшне сизенеп, дошман гаскәре ахиретләргә таба борылган иде, маңгайларына кылыч алып, иярдән йыгылдылар. Каршыларында хатын-кызларны күргәч, күбесе аптырап калды. Каушап калганнарның гомере шунда ук өзелде. Ул арада дошман ягы эшнең нидә икәнлеген аңлый башлаган иде. Казан диварлары өстендә дә кеше күп җыелган, бар да тамаша карый. 10 ахиретнең ирләр явын туздырып, сугышып йөрүен күзәтә. Өстән «Бу Сөембикә, Ханбикә, машалла!» дигән тавышлар дошман ягыннан «Ура! Хватай! Окружай!» дигәннәр ишетелә. Сөембикә әши итеп сызгырды. Ахиретләр орыштан чыгып калага ыргылды. Байта киткәч алар кинәт туктап, җәяләрен алып, дошман ягына борылды да, күз ачып йомганчы дистәләгән ук атып янә калага чаптырдылар. Алар ыргылып кала эченә керде. Тирә-якта мәхшәр купканмыни, урам тутырып халык капка ягына йөгерә. Диварларга үрмәлиләр иде. Алар «Сөембикә, Ханбикә ат менеп орышка чыккан, ахиретләре белән 100 урысны чапкан!» дип кычкыралар иде. Ахиретләр шәһәр эченә кергәч, капкадан ерак китмичә җәяүләнделәр. Шул чак Сөембикә бактан җегеткә дәште. «Ни бар анда?» диде. Бактан күзәтүеннән аерылмыйча гына «Анда мәхшәр!» дип кычкырды. «Мәйетләрне җыйнасы урында үзара талашалар бугай. Иван ыстаны тарафына чапкын җибәрделәр. Чапкыннары быргы капкан». «Ярдәм сорыйлармыни?» диде Ханбикә. Бактан шаркылдап көлә башлады. «Бикәм!» диде җегет. «Янә бер атлы гаскәр булайга таба йөри. Һөҗүмгә күчәләр!» диде Бикә. «Мәйетләрне бер урынга туплый башладылар. Берәү, икәү». Сөембикә җәһәт кенә ияргә менде. «Ахиретләрем!» диде. «Кырайыш юлына киттек!» Бактан тавышы ишетелде. «Ханбикә! 87 мәйет!» Шыннан да,
Дошман гаскәре аталык капкасына әле күптән түгел генә ахирәтләре белән Ханбикә кирип югалган капкага һөҗүмгә китте. Алар капкага килеп җитте дигәндә генә Кырайыш капкасы кинәт ачылып китте. Ахирәтләр дошман артына төшәргә ниятләп, атларының муенына сеңеп ыргыйлар иде. Ук җитәр ара калгач, алар кинәт туктап, иткәнче җәяләргә ук куеп, һөҗүм белән мәшгуль дошманга ата башладылар. Арткы рәттәгеләрне байтак кырганнан соң, кемдер күрдеме, кемдер хәбәр итеп өлгердеме, дошманнар ахирәтләргә таба борылды. Соңгы уклар борылганнар күкрәгенә батты. Ахирәтләр ялт борылып капкага таба әлдерде. Аталык капкасын саклаучы җегетләр дошманның алгы сафындагыларны, ахирәтләр арттагыларны кырды. Һөҗүм итүче гаскәр тәртипсез рәвештә чигенә башлады. Ахирәтләр Кырайыш капкасына кайтты. Бу олы җиңү иде. Һич бер югалтусыз дошманны кырып салу кала эчендәге борыны салынган сугышчыларга жан өрде. Урышка чыгарга алгысыган яшь яугирләр, угыланнар капка сайын тезелә башлады. Хәтта сылык яклы кешеләр дә кулына кылыч алып ияргә менде. Сөембикәнең сугышка чыгуы Иван өчен көтелмәгән бер яңалык булды. Бөек князь телсез калды. Күпме кеше кырылганын белгәч, ул ачуыннан сакалын йолкый башлады. Һәр капка янында сугышка әзер татар гаскәрләре тупланганын ишеткәч, бармагын тешләп, ыңгырашуга охшаш аваз чыгарды. Тупларны, пишәлләрне һәр капкага тарттырыгыз. Җайдак хатыннарны сытыгыз, диде дә уйга калды. Соңра сабыр гына әйтте. Юк, Суенбиканың бер бөртек чәче дә төшмәсен. Ахирәтләрен теләсәгез нишләтегез. Әмма Суенбикага кылыч та, ук та, ядрә дә тимәсен. Әгәр дә Ханбикә яу кырында үлсә, аның бу үлеме 100 меңлек гаскәргә торачак. Аның вафатыннан соң халык күтәреләчәк. Әгәр дә ул Ханбикә тере килеш әсир төшсә. Иван сүзен әйтеп бетермәде. Хәер, бу сүзләрен ул кемдер ишетсен өчен әйтмәде шикелле. Шулай үз алдына уйлану иде аның. Көн бик тә кызу булды. Иван һәр капкага яшь кенәзләр җитәкчелегендә гаскәрләр юллады. Сөембикә, олы сугыш буласын сизеп, яугирләргә, халыкка дәште. Башка юл юк, туганнарым. Я үлем, я азатлык. Авыр сугыш булды бу. Казан каласының һәр капкасы каршысына 5-10 мең дошман сугышчысы куелган. Шәһәр чыга керә алмаслык камалышта иде. Иң беренче булып, Сөембикә үзенең ахирәтләре белән янә аталык капкасыннан аерылып чыкты. Дошман бик якын иде. Сөңгеләрен кысып, ат муенына ышыкланып, жан фәрманга шабып, дошманга якын килеп, алар сөңгеләрен урыс күкрәгенә кадады. Сөмбелтайның сөңгесе генә дошманы атының муенына батты. Шул мәлне үк дошман яугире кылычы белән Сөмбелтайның башына чапты. Сөембикә Сөмбелтайның маңгаеннан ургылып, кан сиптергәнен шәйләде. Сөмбелтай сөңгесе кадалган ат ике тезенә чүкте. Әле яңа гына аңа кылыч ырган урысның муенына Сөембикәнең кылычы батты. Ханбикә дошман яу эченә кереп, аркылы-торкылы кылыч айкап, байтак дошман жанын кыеп, исән-сау калага әйләнеп кайтты. Ни хикмәт, аны Аллаһ шулай саклыймы? Хәтта аның тырналган бер җирдә юк иде. Кулын гына кылыч сабы суеп бетергән иде. Татарлар калага кирип бикләнгәч, урыслар үз ыстанына кайтып киткәч, күренде ки, Казан каласы мәйетләр, ат үләксәләре белән уратып алынган иде. 6 ахирәтнең гәүдәсе дә шул мәйетләр арасында калды. Сөембикә янында дала ахирәтләреннән ни барысы 3 исән иде. Нәргәтай белән Гөлдәрә дә Сауфия. Сауфия сугышка чыкмады. Нәргәтайның иң башында тирән яра. Гөлдәрәнең башы ярык иде. Шул төнне кешеләрен яртып Булатбәк Сөембикә йортына бәреп кирде. Бу ни эшең? Диде бикә. Булатбәк ысылдап кына. Чакырылмаган кунак, диде. Минем өйгә керергә ярый,
Синең өйгә рөхсәт кирәкме? Яңа диван мәҗлесенең карары шундый. Бәк Сөембикәгә фарман төргәген сузды. Ал, ханбикә, син үз өеңдә тотак сыйфатында каласың. Булат бәк артык сүз озайтмыйча, кергәндәгедәй үк лапырдап чыгып та китте. Сөембикәне угылы Үтәмеш Гәрәй хан белән, ахирәтләре белән үз йортына бикләп, капка ишекләргә сак куйдылар. Кыршак яклыларны, хәтта аның каһарманлыклары белән сокланган үсмерләрне дә зинданга яптылар. Карышканнарны чаптылар, кистеләр. Кыршак углан белән киткән 300 баһадирның хатыннары, балалары, якыннары да үз йортларында тоткын сыйфатында яши башлады. Шәһәрне шым басты. Элек мыштым яшәп, астыртын эш кырганнар өскә чыкты. Аларга бәйрәм килде. Казанга алар хуҗа. Ахирәтләре белән Үтәмеш Гәрәй ханны кочаклап бузлаудан, сыгылып җылаудан башка эш юк. Алар үз өендә әсир. Хәтта Сөембикәнең җан сакчыларын, капкачы, ишекче бәкләрендә куып, алар урынына Булат бәк үзенең кешеләрен куйды. Сөембикәгә хәбәр итмичә генә Булат бәк дивани бәкләрне җыйнады. Нәтиҗәсе, Мәскәү белән Казан арасындагы бу сугышны вакытлыча гына булса да туктатырга кирәк табылды. Сулыкнамә язылды. Мәскәү явы су юлларын, кичүләрне үз кулында тоткан хәлдә Казанны камавын туктатты. Иван Казан каласын һәр кергәнне, һәр чыкканны тикшереп, тинтеп торыр өчен җитәрлек гаскәр каравыл калдырып, үзе Зөя каласына күчте. Сулыктан соң бәкләр тагын диванга җыйналды. Карала торган мәсьәлә яңа хан сораудан гыйбарәт булып, нәтиҗәдә мондый фикергә килделәр. Иван патшадан Казан тәхетенә Шах Галине җибәрүен үтенеп, Зөягә илчеләр күндерергә диделәр. Төмән бәк, Бибарс бәк бу йомышны үтәп кайтырга тиеш иде. Үтенеч хатына өстәмә рәвештә яңа шарт, әшәке шарт язылып куелды. Сөембикәне, угылы Үтәмеш Гәрәй ханны сиңа тоткын сыйфатында бирәчәкбез. Син безгә зинһар Шах Галине генә җибәр дип, Булат бәк үз кулы белән өстәп куйды. 20 көнлек бу тынлыкта Казан язмышы хәл ителде. Чынлыкта исә Казан Мәскәүгә тез чүкте. Иван мондагы эшләрнең үз файдасына хәл ителәчәген күрепме, Литва, Ләхстан ягы кыймылдый башламагай дипме, Мәскәүдә аны сөймәгән боярлар фитнә ясап ятмасын тагы дипме, гаскәрен калдырып, тиз генә Мәскәүгә кайтып китте. Казан илчеләрен озаткач, Зөя каласының беренче калгае Шах Гали өенә кайтып егылды. Ни булды? Диде хатыны Фатыйма Султан. Шах Гали Казан эшләрен сөйләде. Ахшамнан соң ук воеводалар, боярлар олы киңәшкә җыйналасы. Киңәш рәхбәре итеп Иван мине калдырды. Мин нишләргә тиеш? Фатыйма Султанның җавабы күптән әзер иде. Тәхетне кабул кыл. Баш тартмаң. Әмма үзең дә шарт куй. Әлбәттә, син куйган шартны урыс я үтәр, я үтәмәс. Шулай да. Ятып каласыңмы, атып каласыңмы? Син тау ягын кайтаруны шарт ит. Ахшамнан соң Шах Гали хатыны ни әйтсә, шуны авыз эченнән кабатлый Калгай йортына киңәшкә китте. Воеводалар, боярлар, кенәзләр аны көтә иде. Зөя Калгайы буларак та, элеккеге хан буларак та Шах Гали сүз башлады. Кенәзләр, боярлар, сугышчы воеводалар. Минем Казан тәхетенә хан насип ителмешемә бөек кенәз, бөтен Русиянең олуг падишаһы Иван Васильевичның фатихасы бар. Әмма мин элеккеге Казан җире тау ягының Мәскәү тарафында булуына каршы. Тау ягы кайтарылса, аңа сөйләп бетерергә ирек куймадылар. Бөтен киңәшчеләр бер юлы гүлдәп, ризасызлык белдерде. Бу була торган гамәл түгел, диделәр. Бу мәсьәләне кабат кузгатмаска. Кузгала калса, Иван Васильевич Казан тәхетенә бүтән хан насип итәр. Бу сүзне ишеткәч, Шах Галиның ихтыяры ишелде дә төште. Киңәш шуның белән тамам булды. Әле киңәшәсе сүз бетмәгән иде. Шулай да боярлар,
юк йомышны бар итеп, бер җилләнеп керделәр. Бу без бер сүзне ике сөйләмибез дигән мәгънәне аңлата иде. Капка төбендә күчә якта Казаннан килгән илчеләр көтә иде. Шуларны чакырттылар. Касыйм мулла белән Бибарс бәк, бик күп мирзалар ишектән керүгә буй сындырып. Аллаһ Тәгалә бөек падишаһ. Бөтен Русиянең олуг кенәзе Василий угылы Иванга сәламәтлек, озын гомер вә бөек җиңүләр китерсен, диделәр. Амин, диде боярлар. Олуг падишахтан гызырыбыз шулдыр ки, Аблука камауны мотлак алып, Казанның азат яшәешенә юл куйсын иде. Олуг аскар Мәскәүгә китсен иде. Әмма Казан Мәскәү химаясендә калсын иде, диде Касыйм мулла. Бәкләр аның сүзенә куәт биреп, Дөрес, дөрес. Тау ягын падишах безгә кайтарса иде, диделәр. Воеводалар зык купты. Кызып китеп, татарлар да үзләренең хаклы икәнен исбатларга тотынды. Бәхәс шаукымында татарлар урысчага, урыслар татарчага күчеп, эшне үз файдаларына кайырырга тырыштылар. Әйткәләшү озакка сузылды. Тын алырга туктагач, боярлар үзара, татарлар үзара киңәшеп алдылар. Бары тик Шах Гали генә ялгыз башы түрдә утыра калды. Татарлар да, урыслар да оннан киңәш сорамый. Ниһаять, боярлар ягы сүз алды. Әгәр дә Казан Тулайым Иван патшага баш урмаса, шушы көзне Казанга тагын да зуррак яу белән йөриячәк. Бер Казанга ике тәкә башы сыймый, бер тәхеткә бер юлы ике патша утыра алмый, диделәр. Боярлар, воеводалар көлешеп алды. Бу Шах Галинең тар күкрәкле, киң йомшак күтле булуына ишарә иде. Шах Гали калгай бу кинаяны аңламыйчамы, әллә аңлапмы, утырган урынында кыбырсып куйды. Бәс, диде сөйләүче бояр. Сөембикәне угылы Үтәмеш Гәрәй хан белән монда, Зөя каласына китерәсез. Христиан тоткыннарын бөтенләй белән азат итәсез. Бу хакта кабат сүз булмаячак. Бетте. Татарлар авыз ачканчы, воеводалар, боярлар калгай өйеннән чыгып та киттеләр. Казан илчеләре бер пошмас Шах Галигә, бер бушаган урындыкларга карап, көрсенделәр дә, сөмсерләре кыйлган килеш Казанга кайтып киттеләр. Атларны куаларга, дәртләнеп чабарга эчтә дә, тышта да куаныч юк. Шартлар үтә дә кырыс иде. Казанга кайтып, калга йортындагы киңәш хәлләрен алар дивани мәҗлестә сөйләп аңлаттылар. Нишлибез? Диде Булат бәк ширин. Диван бәкләре телсез иде. Булат бәк тагы да катырак итеп, Нишлибез, ил аталары? Дигәч, Бәйгер Тархан тамак кырып куйды. Бәйгер Тархан җайлабрак утырды, тагын тамак кырды, тәсбихын тарткалап алды. Ул да кыюлык бирмәгәч, мендәр пышмагындагы йонны ике бармак белән тотып бетергәннән соң, кыяр кыймас әйтте. Без... Былай сүзсез утырсак... Таңгаша таралмаспыз. Урыс җавап көтә. Шарт белән килешсәк, без Аллаһ Тәгалә каршында да, халык алдында да дигәндәй, гөнаһ кылган булырбыз. Нургали бәк түземсезләнеп урынында кымырҗып алды да картны бүлде. Син, Бәйгер ага, сүзеңне әйт, сузма, диде. Шартны үтәмәсәк тә безгә фәтва юк. Олы Тархан яшь бәкнең кайнарлануын сабыр гына тыңлап бетерде дә, форсат чыккач, тавышын һич үзгәртмәенчә туктаган урыныннан сүзен дәвам итте. Бик зур гөнаһ кыйлган булырбыз. Шартлар белән килешмәсәк тә, дөрес әйтә Нургали бәк. Килешсәк тә фәтва булмас. Ләкин сез, ил агалары, олы мәртәбәле бәкләр, гаскәр рәхбәрләре, сез уйлап бетердегезме соң? Килешмәсәк, сугышта, ягъни җихад, газават юлында шәһид китәчәкбез. Килешсәк, ягъни мәшһүр Сөембикә ханшаны да,
үз туфрагыбызда туган, үзебезнең Казан ханында үз кулыбыз берлә тотып, кафир кулына тапшырачакбыз. Ие. Киләчәк оныкларыбыз, торыннарыбыз безнең турыда ни уйлар? Тау ягын алмасак, туфрагыбызга үз ихтыяры белән басып кергән һәм безгә әсир төшкән кафир баскынчыларны да кайтарып җибәрсәк, Казан казнасына да, Казан халкына да зәррәдә файда кылмаган һәм кылмаячак мәнсез Шах Галине хан алсак, бу үзе әҗәлдән дә хәтәррәк түгелме соң, ил агалары? Заманнарында җир селкеткән борынгы бабаларыбыз рухы ни әйтер? Нургали бәк яна кымырҗып куйды. Заманында селкеткән, хәзер җирне Мәскәү селкетә, дип кычкырды ул. Фикерең ни, тиз әйт, Бәйгер баба. Фикерем шул, мөхтәрәм җәмәгать, диде аксакал. Истанбул, Кырым, Нугай безне бишаралыкта калдырмас ихтимал. Өметләник әле, ие. Аңынчы шәһәрне бирмәскә, орышырга. Дары беткәч, ук атарбыз. Ук беткәч, таш атарбыз. Таш беткәч, бил хәнҗәре бар. Сүзем тамам. Мөхәммәд Бәйгер Тарханны яклаучылар кыюланып сүз әйтте. Ярдәм килгәнче орышырга, диделәр. Булат бәк кул күтәрде. Бер кайдан да ярдәм көтмәгез, диде ул. Бөтен Нугай мирзалары Иванның дусты. Я алар Иван ягыннан орышачак, я бер якка да катнашмаячак. Кырымның үзендә суеш бара. Сәхип Гәрәй ханны тау арасында суйганнар. Ничек? Дип беравыздан кычкырды бәкләр. Булар бар да Сафа Гәрәй, Сәхип Гәрәй ханнарны олылаучылар иде. Бу хәтәр хәбәр иде. Булат бәк мәлгун соңгы өметне өзде дә ташлады. Булат бәк ике максатка бер юлы иреште. Бу хәбәрне кинәт әйтеп, ул Кырым Сөембикә яклыларының кем икәнен ачык белде. Һәм Кырымнан куәтле гаскәр белән Сәхип Гәрәй ханның ярдәмгә килүенә өметләнгәннәрнең рухын, ихтыярын сындырды. Кемдер йөрәгендә энә шәнчегәндәй авыр сыкранып куйды. Булат бәк идарәне тулысы белән үз кулына алды. Ул яна әйтте. Сафа Гәрәй ханның уртанчы угылы Бүләк Гәрәй ханны үтерүче. Бүләк Гәрәй солтан? Ни өчен? Диделәр. Кем белә? Диде Булат бәк. Анысын бер Алла беләдер. Мөхәммәд Бәйгер Тархан үз алдына әйтеп куйды. Сөләйман Кануни. Сөләйман Кануни. Яки Иван Кытыртыгы, диде. Шартлар куелганның 3нче көнендә Казанның Нургали капкасыннан бер төркем атлылар чыкты. Бу Казан илчеләре Нургали бәк, Худайкол угылан, Бәйгер Тархан вә бәгъзе бәкләр мирзалар иде. Аларның барыр юлы Зыя каласы. Аларның максаты Иван шартларына кул куеп, мөһер басу. Килешү тәмамында Канәгать боярлар исеменнән Шах Гали Калгай татар илчеләрен сыйханәгә чакырды. Табын сый бик тә мул иде. Воеводалар, бояр җегетләре Казан илчеләрен артык үҗәтлек илә кыстап сыйларга тотынды. Нургали бәк белән Худайкол угылан мәҗлес башында ук исереп бетте. Аларга дөнья хәзер әлә дә түгел, фәлә дә түгел. Ике дөнья бер морҗа, морҗа сайын бер марҗа иде. Бәйгер Тархан гына мәҗлескә бармады. Эш биткән шатлыктан ул сөенмәде, көлмәде. Килешүгә имзалар салганда ул Казанны бирмәс өчен яна бер талпынып карады. Сүзе узмады. Ул имза куюдан ваз кичеп, төнгә каршы ялгызы гына илчелекне саклый килгән угланнарга да әйтмичә Казанга юл алды. Әмма Бәйгер Тарханның аты буш ияр белән кайтып төште. Аның мәетен урманнан таптылар. 2-3 көн яткан мәетне танырлык түгел иде. Җәнлекләр аның иреннәрен, колак борыннарын аша бетергән, күзен кошлар чукыган. Затлы хәнҗәре дә, алтын сулы кылычы да, кыйммәтле киемнәре дә юк.
Әллә юлда ташлап калдырган, әллә талаганнар, мәгълүм түгел. Мәйеттән бераз читтәрәк бәйгер тарханның тамгалы тәсбихын тапмаган булсалар, мәйтне танымаганда булырлар иде. Белүче булмады. Кем кадаган аның касыгына хәнҗәр? Үземе, әллә мурдарлармы? Ничә көн, ничә атналар буе Сөембикә ут кабызырга, чырак яндырырга кушмады. Хәтта көндезләрен дә ул тәрәзәләрдәге кояш каплавычларын ачтырмады. Яктылык та, җылылык та, һава да аңа кирәк түгел иде инде. Урамнан, күчәдән узучылар шомлы, караңгы тәрәзәләрне күреп сызлана, сызланмаганы сөенә иде. Үзенә үзе кул салмагае дип, Булат бәк көннәрдән бер көнне ишекне ватарга кушты. Бәреп тә аша алмагач, бүрәнә дөмбе белән ваттырга булдылар. Шул чак, ниһаять, эштән аваз килде. «Ишек ачык!» диде Нәргәтай. «Тартыгыз!» Ишек электән үк бикле булмаган икән. Бармак белән тартуга ачылды да китте. Булат бәк каударланып эшкәригә йөгерде. Сөембикә дә, ахирәтләре дә, Үтәмеш тә исән-сау, ләкин алар шәүләгә әверелгәндәй тавышсыз, хәрәкәтсез утыралар иде. Җавап бирүче булмагач, Булат бәк чыгып китте. Акылдан язганнар дип уйлады ул. Булат бәк кешеләре ишекләрне ябып чыгарга онытты. Шуннан соң ишекләр гел шулай ачык килеш калды. Булат бәк чыгып киткәч, Сөембикә 20 көнгә беренче сүзен әйтте. Кызчак углан Кырымга, Нугайга кеше җибәрә алмаган мәрхүм, диде. Җибәргәндер бикәм, диде Нәргәтай. Кешесе барып җитә алмагандыр. Кырымга җитсә дә... Нәргәтай сүзен өзде. Барып җитсә дә, Кырым монда килмәс, Сәхип Гәрәй хан үтерелмеш, кем Казанны кайгыртсын, дип әйтсә, Хуҗабикәгә авыр булыр иде. Димәк, Корылтай мине бәйләп урыска озатырга карар кылган. Рәхмәт. Сау булсыннар, диде Бикә. Аның сүзләре салмак иде, күкрәктән чыкты. Бәргәләнеп ни файда? Ярый. Аллаһның үзенә тапшырдык, дип ул җиңелчә генә кул селтәде. Нәргәтай аяк үрә басты, бүлмәдән чыкты. Сөембикә һаман хәрәкәтсез утыра калды. Караңгыдан тагын бер шәүлә калыкты. Бу Үтәмеш хан иде. «Анам», диде сабый. «Карыным ачты. Тамагым кипте». Эшкәридән София чыгып, Үтәмешне алып китте. Аскы каттагы ризыкханәдә кашыгаяк шалтыраган тавыш ишетелде. Сөембикә үз алдына. «Ихтимал, кылынчыгым, бу синең Казанда соңгы тапкыр тәгам җыюыңдыр», диде. Бикә янмас кыз бәйтен көйли башлаган иде. Кинәт туктап калды да әйтте. Идегәйнең башын кискән Ширин булды. Алып килгән Аргын булды. Эшкәридән Нәргәтай чыкты. Ул тавышсыз гына килеп, Бикәсе янына тезләнде дә пышылдап кына. «Барысында шулай эшләдек», диде. Сандыклар аскы юлдагы олы куышка куелды. Куышны кирпеч белән каплап, үзле балчыксылап каралталар. Алар кайткач, аскы юлны томалат, диде Бикә. Шулай булыр, диде Нәргәтай. Әмма, Бикәм җаным, нигә буларын яшермисең? Нәргәтай сәке өстендәге вак сандыкларга, затлы дирбияләргә, көмеш өзәңгеләргә, алтын тәңкәле йөгәннәргә, кием салым туннарга ым какты. Ярамый, диде Бикә. Күзләрен буяу өчен булары калсын, юкса буларын да эзли башлаячаклар. Дөньяны актарып, тегеләрен дә табачаклар. Шушы әйберләр бугазларына тыгылсын кара йөрәкләрнең. Сөембикә өстә яткан нәрсәләрне максатсыз гына актарырга тотынды. Бусы мәрхүм Җангали ханның хәнҗәре, монысы Сафамның кылычы. Кылычны син аскы юлдагы беренче куышка куеп томала. Нәргәтай Сафа Гәрәй хан кылычын алып бүлмәдән чыкты. Таң атып кояш чыкса да, Сөембикә йорты караңгы килеш калды. Эшкәридә хәзинә яшерүче ахирәтләр бераздан соң Нәргәтай күренде. «Я», диде Бикә. «Күзгә чалына торган түгел», диделәр. Казаяк тамгалары салып чыктык. 3 урында хәзинә турындагы казаякларның урта сызыгы кыскарак булыр. «Хуш»,
диде Бикә. Хәзер ялган юлларга арзанрак нәрсәләр тутырып, һәр юлга берәр сандык куеп чыгыгыз. Киемнәрегезне, муенсаларыгызны ялган юлга күселәр күрдәйрәк итеп яшерегез. Җимерсеннәр, алсыннар. Шуның белән нәфесләре тыгылсын. Шушы эшләр белән әвәрә килеп тагын бер төн узды. Үтәмеш бичара хатын-кыз арасында нишләргә белми иде. Кызлар аңа бик күп әкиятләр, дастаннар сөйләде, мәдрәсәдәгедәй дәрескә утыртып, уку язу белән мәшгуль булдылар. Ләкин оланга иркенлек, уен, һава, ат кирәк иде. Ул ишек алдына чыгуын, бакчадан да әйләнә, әмма урамга, күшәгә чыга алмый. Ат сыртына атланып, ыргый-ыргый шабасы килә ханның. Их, атам исән булса, дип үз алдына сөйләнә Үтәмеш Гәрәй хан. Ата исән булсамы, кирәгегезне бирер иде ул сезнең. Сафа Гәрәй хан ияргә менеп, угылы Үтәмешне үз алдына утыртты. Ияр җәясенә ике куллап ябышты да, Үтәмеш анасына борылып карады. Сөембикә зур канәгатьләнү белән елмая иде. Елмаймаслыкмы ни? Кечкенә башлы, нәзек муенлы, нечкә сыйраклы, шынаяк күзле, без колаклы җен айгыры Уктай йөрәгенең кагуына чыдый алмыйча бер урында таптана. Чыгымлап чигенә, авызлыгын кытыр-кытыр кимерә-кимерә алга ыргып куя. Уктайның йөгәненә көмеш тәңкәләр тагылган, тирлек урынында зәңгәрсу келәм. Келәм өстендә көмеш зәңгеле ияр. Ияр өстендә шәм кебек төз гәүдәле Сафа Гәрәй хан утыра. Өстендә алтын ука чикмән, билендә алмаз ташлы хәнҗәр. Иңендә мәшһүр ябынча. Ияр җәясенә Сөембикәнең бердән-бер угылы Үтәмеш ханзадә ябышкан. Алланың беренче тапкыр ат менүе иде. Йөзендә курку катыш, соклану уйный. Курыкма угылым, курыкма кулыным, диде Сөембикә. Сафа Гәрәй хан угылын кысыбрак тотты да, кап-кара мыйгы астындагы оппак энҗе тешләрен күрсәтеп, менә минем тигез, матур тешләремә багыгыз, сокланыгыз дигәндәй, иркен елмайды. Тезгенне шак кына бушатуга, Уктай арт аякларын җиргә каты терәп, гәүдәсен алга ыргытты. Сафа Гәрәй артындагы угланнар да йөз тояк тавышы чыгарып ханга иярде. Ике җегет кулларына ялангач кылыч тотып, ханны узып алга чыкты. 20 адымлап ара калдырып, баштан йөреп китте. Яшь ханзадәнең беренче тапкыр җылкы җилкәсенә менүен бәйрәм итәр өчен хан үз якыннары, мәшһүр батырлар, сарай бәкләре белән хан болынга китеп бара. Күшәдәге, урамнардагы халык ханзадәне алкышлый. 100 яшә Сафа хан, 100 яшә Үтәмеш ханзадә, дип кычкыралар. Ат менешең котлы булсын, Үтәмеш Гәрәй. 100 яшәгән гәүдәң туган туфрагыңда булсын, диләр. Сабый курыкмасын өчен биклеккә ияләшсенгә Сафа Гәрәй хан атын тыеп бара. Бу туфракта яралдың, Үтәмеш ханзадә. Шушы туфрак гәүдәңә юрган булсын. Әдәмнәргә кул изә угылым, сәламлә, диде Сафа Гәрәй хан. Үтәмеш ханзадә бер кулын ышкындырып, халыкка сәлам бирде. Сөйкле ирен, күз карасы угылын узатып кергәч, Сөембикә ат менеш бәйрәменә ахирәтләрен чакырды. Аның ишарәсенә мутрипчылар дәртле көй башлады. Ахирәтләре дә, Сөембикә дә бик тынгысыз, йөрәкләрендә шатлыклы ярсу иде. Сөйкле хәләлеңнең сөйкле угылыңны затлы ияргә атландырып, ат менеш бәйрәменә алып китүе, алар киткәч, җан ахирәтләрең белән салкын ширбәт эчеп, матур көйләр тыңлап истирахат кылу бәхет түгелме ни? Ләкин бу мизгелләр артта калыр. Иң әшемәлләрдә бу вакытлар искә төшеп, бәгырне телгәләр. Хаттин ашкан бәхетле булса да, Сөембикә билгесез бер куркыныч афәт, фаҗига көтеп яшәде. Кайгы килсә, ул кайгы мәңге китмәс кебек тоела иде. Бәхет шатлык килсә, ул менә-менә хәзер җимерелер, афәт килер кебек иде. Шул билгесез шом күңел түрендә генә түгел, өйнең һәр пишмагында, һәр мендәр, һәр ястык артына пускан кебек тоела иде. Бүгенге изге мизгелдә дә әнә шул шик аның зиһененә сукты.
Шуны онытыр өчен, ахрысы, ул табындашларыннан битәр үзенә атап булай диде. Шушы туфракта яралдың Үтәмеш Гәрәй ханзадә. Шушы туфрак гәүдәңә юрган булсын. 100 яшәгән гәүдәң үзең туган туфракта булсын, диме халык? Кемдер Тумас борын ханзадәгә үлем тели түгелме соң? Ахирәтләре бер юлы. Тәүбә әстәгъфирулла, Аллам сакласын, диде. Ул көнне Сөембикәнең йөзе нур шәшүдән туктамады. Ул елмаеп әйтә куйды. Халык астарлы сүз сөйли. Бу гыйбарәнең астарын актарсаң, менә нәрсә табып була, диде Бикә. Казанның үз җирендә туган хан аларга кадерлерәк. Мәрхәбә, машалла, диде табындашлар. Соңгы булганчык елларда Мөхәммәд Әмин хан җизнәмнән соң Казан тәхетендә гел килмешәкләр генә хан торды, ди халык. Мамык хан, Сәхип Гәрәй хан, Жан Гали хан, Шах Гали хан, барысы да Казанны үз күрмәде. Без дә аларны үз күрмәдек, ди гавам. Менә ниһаять, үзебезнең туфракта туган Үтәмеш Гәрәй үз ханыбыз булыр, ди алар. Дәстәрхан. Амин. Машаллах, диде. Узар еллар, Аллаһ Тәгалә гыйнаяте илә Үтәмеш Гәрәй ханзадә атасы урынына хан күтәрелер, диде Сөембикә. Һәм янә сәер юантык тавыш белән өстәде. Бу вакыйга моннан 30 еллардан соң була күрсен. Амин. Машаллах, диде Дәстәрхан. Теләкләре шулай тиз кабул булдымы, тәкъдир Ләүхел Мәхфуз битләренә шулай язып куйганмы, бу сүзләрне әйткәннән соң бер ел узуга Сафа Гәрәй хан усаллар кулыннан шәһид китеп, сабый Үтәмеш хан булды. Ул чагында 4 яшендә генә булса да, Үтәмеш ашык хәтерли. Хан булында аны аталык Рәхиш баба ат өстеннән алды. Шул көннән ханзадә аталык Рәхиш тәрбиясендә булды. Рәхиш баба көн сайын аны җайдак йөртә, иярсез ат менеп йөрергә, иярдә шабарга өйрәтә башлады. Кая китте ул Рәхиш баба? Кинәт юкка чыкты да Үтәмешне анасы йортына кайтардылар. Каядыр зиндангамы китте, диделәр. Тагын бер вакыйганы ачык хәтерли Үтәмеш Гәрәй хан. Бик күп агайлар, аксакаллар, муллалар, кылычбазлар җыйналып, хан сарайдагы бик күп матур келәмгә бастырып, 4 пычмагыннан 4 иң олы бәк, ян яклардан урта бәкләр тотып, аны югары күтәрделәр дә, «Ризамы аксакаллар?» дип кычкырдылар. «Ризамы бәкләр, мирзалар, угланнар?» дип янә сорадылар. Тәхетханә эшен тутырып бер юлы «Риза!» диделәр. Шул чагында кызык булган иде. Өстән биектән озын-озын яугирләр, олы гәүдәле бәкләр тәп-тәбәнәк булып күренә. 3 тапкыр ризалык алгач, аны келәмнән тәхеткә иңдерделәр. Бик кызык уен иде ул. Аннан соң Кол Шәриф мулла озак итеп хөтбә укыды. Аннан соң янә тәхеткә утыртып, Үтәмеш Гәрәй ханны Казан иленә тугры булырга ант иттерделәр. Шулардан котылгач, ул аталык Рәхиш баба белән чабыш кыйларга атланып, арча кырына кылыч уены өйрәнергә китте. Кылыч уенын көтеп ала иде Үтәмеш хан. Аның иң сөйгән 2 эше бар иде. Атта йөрү, кылыч чәкәштерү. Сабый Үтәмеш Гәрәй хан бакчада ям тапмагач, янә өйгә керде дә, «Анакаем, атым шәм колакны сагындым», диде. Сөембикә углын кочаклап, маңгайына иренен тигезде. «Кылынкаем, кылынчыгым», диде дә ялварулы сабые күзләренә бакты. «Чыгармыйлар кылыным. Шәм колагың аранда сине көтеп кешнидер. Яман ул Булат бәк ширин, аның бабасы минем бабам Идегәйнең башын чапкан. Әнигә атам хан шуның муенына менә булай-булай кылыч белән урмаган?» «Ырырга кирәк булгандыр кылыным. Атаң аны үзгәрер, аңлар дип уйлады. Барыбер игә килмәде. Шабарга кирәк булгандыр. Атайым кылычын булай-булай шаба идеме?» Атаң Сафа Гәрәй хан бер муенга 2 селтәнмәс иде ул кылыным. Бер шабуда дошман башы гәүдәсеннән аерылыр иде.
Булай, хык кына итепме? Ие кылыным. Шулай. Махир Баһадир иде атаң. Күчәнең тышкы ханкапка ягыннан тояк тавышлары ишетелде. Булат бәк сакчыларының «Киләләр!» дигәне яңгырады. Нәргәтай пәрдәнең кырыен күтәреп, күчәгә бакты да, хәүфле тавыш белән: «Урыс явы калага кергән!» диде. «Димәк, капканы ачканнар», диде Бикә. «Димәк, Казанның бетүе шушы икән». Хижрәтдин соңра 959 сәнәдә, 1551 елда, Дуңгыз елында әүвәлге җомада айының 22 көнендә өйләдән соң Казан йорты фәнә дөньядан бәка дөньяга күчте. Килешеп куйгандай, ахирәтләрнең бөтенесе бер юлы җылый башлады. Аларга карап, үтәмеш тә җыларга әзерләнеп, бер анасына, бер җылаучыларга караштырып: «Анакай, безне урыс ни кылыр?» дип кычкырды. Шул мәлне Сөембикә юату урынына ачуланып әйтте ки: «Җитте, туктаң!» диде. Бу әмер үтәмешкә генә түгел, ахирәтләргә дә аталган иде. «Күз яшәрәм аларга», диде Бикә. «Түзәнегез, ясаныгыз. Үтәмеш кылынны да яхшы киендерегез. Ул әлегә хан, Казан ханы!» Ахирәтләр җәһәт ясанып, үтәмеш ханга тәхет киемнәрен кигезделәр. «Хәзер барыгыз да дуга кылыгыз», диде Бикә. Баскынчы гаскәр күчәдән килеп урамнарга тулды, тыгылды. Атлар кешни, баскынчылар акыра, сөйләшәләр, көлешәләр иде. Ачык ишектә Булат бәк ширин күренде. Артка борылып ул: «Узыңызлар!» диде. Йорт эше ярым караңгы иде. Булат бәк яршиннәрне ымлады. Тегеләре түргә узып, тәрәзәләрдәге кыруларны кайрып ачтылар. Өй эче күзләрне чагылдырып яктылык белән тулды. Эшкәригә урыс гаскәре башлыгы Петр Серебряный кирде. Ул бәйрәмчә киенгән иде. Сул ягында бик затлы кылыч, айруша яхшы хезмәт кылган өчен Иван патша бүләк иткән алтынлы кылыч иде ул. Кулына оппак төстәге бармакчалар кигән. Иңендә кызыл кумаш ябынча. Ул килеп кергәндә, Сөембикә түрдә, урта сәкедә, ахирәтләр астарак, идән келәмендәге намазлыкларда утырып торалар иде. Үтәмеш Гәрәйхан атасының карышкысын тотып, тәхеткә менеп кунаклаган. Өй эче тып-тын. Петр Серебряный бу тамашаны күреп, ишек катында ук туктап калды. Хатыннарның сәҗдәгә китүен Петр Серебряный бөек падиша Улуг кенәз Иван Васильевичка баш уру, мәрхәбә, рәхим итегез, без сезнең кылыгыз дигән мәгънәдә аңлады. Әмма баш уру озакка сузылгач, ул Булат бәккә бакты. Тегесе: «Намаз укыйлар», диде. Ул арада сәҗдәгә киткәннәр баш калкытып, аяк үрә торып, кулларын күкрәкләрендә кушырдылар. Шунда Петр әйтте: «Мин Иван патша илчесе, бояр Петр Серебряный булам», диде. «Шартнамәгә карый сине Сөембикә ханша вә углың Үтәмеш Гәрәйханны вә синең бөтен хезмәтчеләрең вә бөтен ахирәтләреңне вә Кырымлы, Нугайлы вә Казанлы бәкләр угланнарның Мәскәүгә нәфрәтлеләрен вә аларның хатыннарын мин алып китәргә мәҗбүрмен». Ахирәтләр тагын сәҗдәгә йыгылды. Петр бу эшне янә куллыкка ризалык галәмәте дип уйлады. Сәҗдәдән соң тагын пышылдап дуга уку башланды. Дуга озакка киткәч, кенәз Булат бәккә әйтте: «Нәрсә? Әллә алар шукракмы? Әллә атналар буе караңгыда утырып шашканнармы?» диде. «Намаз», диде Булат бәк. «Намазны үзәргә ярамый». Намаз укылып бетте. Беркәвеш астыннан Сөембикә өйгә басып кергән түрәгә бакты. Аның зиһенендә бер фикер дә юк иде кебек. Әмма тантана киемнәре киенгән Булат бәк янында оппак бармаклы бияләйләрне күргәч, Сөембикә гаҗәпсенде. Эссе шилләдә нигә киде икән урыс бу бияләйләрне? «Сүзең әйт, ханбикә, яңа хуҗаңа», диде Ширин.
Казан тәхетенең хакыйкый ханы бар. Ул җавап бирсен, диде Бикә. Хан каушау, курку ва нәфрәт аша булай дип әйтә алды. Мин каны Шыңгыздан килә торган, икенче ягым канын Идегәй әмирдән алган, бөек Хаҗи Гәрәй тукымы, Сафа Гәрәй хан угылы, Үтәмеш Гәрәй хан сүзем. Сабыйның тавышы әкренләп ныгая барды, әйтерсең лә ул усал кадгый хакимгә үрелде. Казан гаскәре әле корал ташламаган, капка сатлыклар тарафыннан ачылган. Мәскәү илчесе воевода бояр Петр Серебряный кулында канунга яраксыз шартнамә. Ул шартнамәдә Казан ханының кулы вә алтын нишанлы мөһере юк. Хан рәсми рәвештә тәхеттән алынмаган. Бәс, бу шартнамә куәткә ия түгел. Үтәмеш Гәрәй хан анасы ятлаткан әлеге сүзләрне ялгышмаенча ачык итеп әйтеп бетерде. Аның сүзен Сөембикә дәвам итте. Укыгыз шартнамәне, диде ул. Шартнамәгә имза куйган, үз тамгасын салган бәкләрнең исемнәрен кычкырып укыгыз. Барманда Бәйгер Тарханның аты. Бәләкәй ханның вә анасы Сөембикәнең гаять оста вә үткәрерлек итеп сөйләве Булат бәкнең өнен алган иде. Әмерне үтәргә туры килде. Бу хан бәтшәсен дә, анасын да тиз генә арбага салып китеп булмый икән әле. Бөтен нәрсәне рәсмиләштерергә туры килә икән. Бояр Серебряный шартнамәне сүтеп укый башлады. Казан ягыннан шартнамәгә кул куйган, мөһер баскан бәкләр. Нургали бәк Булат угылы, Ходайкол угылан вә мирзалар. Ханбикә катгыян тәкрарлады. Бармы анда Бәйгер Тарханның аты вә тамгасы? Барманда ханның имзасы вә нишаны? Петр әйтте. Юк, диде. Юк, дип кабатлады Сөембикә. Ялган шартнамә. Ни өчен юк Бәйгер Тарханның кулы вә тамгасы? Чөнки Бәйгер Тарханны үтерделәр. Аның хәнҗәр белән актарылган мәете Зия белән Казан арасындагы урманда табылды. 4 карашының берсе генә кул куймаса да, шартнамәнең куәте югала. Петр Серебряный урынында таптанып, табан алмаштырды. Ул нидер әйтергә теләде, ләкин хан карышкысын күтәрде. Тұрып торың, Мәскәү илчесе, диде Үтәмеш Гәрәй хан. Анамның сүзе бетмәгән. Һәм ниһаять, диде Ханбикә. Күрсәтең ханга шартнамәне. Петр Серебряный тәмам Ханбикә ихтыярында иде. Ул ханга якын килеп, шартнамәне сузды. Хан кәгазьне укып тормыйча гына Сөембикәгә бирде. Сөембикә, Ханбикә, укы, диде хан. Кәгазьдә ханның алтын нишанлы мөһере, ханның янә бәдәм тамгалы билгесе вә янә ханның имзасы бармы? Сөембикә шартнамәне укып чыкты да, юк, ханым солтаным, дип янә ханга тоттырды. Үтәмеш Гәрәй хан шартнамәне йырткалап, Петр Серебряный аяк астына ташлады. Серебряный хан тарафына кискен омтылган иде, Үтәмеш Гәрәй янә карышкысын күтәрде. Илче кирдән үз урынына басты. Алып гәүдәле воевода Петр Серебряныйга сабый кулындагы карышкыны тартып алу авыр эш түгел иде. Әмма ханның әмирана утыруы, үзенең хаклы икәненә нык инанган булуы илчеләрне бераз шөбһәгә салган иде. Чынлыкта Серебряный чит туфракта, чит хан йортына рөхсәтсез басып кергән кеше. Бу яулап алуга ничек тә рәсми төс бирү аның максаты иде. Сабыр, Мәскәү илчесе, диде Ханбикә. Сабыр. Ул сизелер-сизелмәс кенә елмаеп куйды. Үтәмеш Гәрәй ханның вә Ханбикәнең Петр Серебряный белән халыкара мөнәсәбәтләр хакында шундый да җитди, акыллы һәм килешле итеп сөйләшүе шаһитларны таң калдырган, сокландырган иде. Сөембикәдә сатылган кыл ханша икәнен беразга онытты. Кылынчыгы Үтәмеш Гәрәй ханның басып алучы гаскәр башлыгына әмер биреп утыруын күреп, үкереп җыларлык шушы кызык уенга катнашып китте. Үтәмеш Гәрәй тәхет өчен яратылмыш хан икән ласа. Ул тумышыннан хаким икән лә. Түрәлек куәте аның канында ук бар икән бит. Илаһым, җай чыгарып
біраз үсә төшкәч, Аллаһ Тәгалә кодрәте илә тәхет насип булса, җиһанга шөһрәтле хан булачак аның колыны. Күрегез сез аның мәгърүрәнә утырышын, тыңлагыз саны аһәңен, багыгыз сез аның кыяфәтенә. Ул хәким, гадел хәким. Мәскәү илчесе, диде Бикә. Хан әле яшь, чит илләрдә булганы юк. Син Мәскәү илчесе, бояр вә гаскәр башлыгы Петр Серебряный күп иклимнәр йөргән әдәмсең. Күргәнең бармы бүтән ил түрәсенең өенә чакырусыз, рөхсәтсез кергән бәндәне? Ханбикә, диде Петр, шартнамәне сабыр, Мәскәү илчесе сабыр, диде Сөембикә. Син Иван падиша илчесе дип атадың үзеңне. Илчеләрне падиша янына кылыч тагып кергәннәрен күргәнең бармы? Юк. Димәк ки син илче түгел, син баскынчы. Баскынчыларны бастырып куарга әмер бирер идем. Аллаһ Тәгалә каргаган бу көндә янымда гаскәрем юк. Бары тик Булатбәк Ширин белән Ходайкыл куркак углан гына. Сөембикә угылына борылып, сүзеңне әйт, и хан, диде. Үтәмеш Гәрәй хан карышкысын өскә күтәрде һәм бер тын белән түбәндәгеләрне әйтте. Языгыз бакшыларым. Без анам Сөембикә ханша, Үтәмеш Гәрәй хан теләгебезгә каршы йортыбызны ташлап чыгабыз. Килер вакыт, иншаллаһ, бу ярлыгымны яхшы әдәмнәребез табарлар. Галәм вә җиһан 7 иклим гаделсез бу гамәлне хөкемгә куяр. Безнең күгәрчен сезнең каршыга икәнегез дөньяга фаш булыр. Амин. Сүзем тамам. Сезләр торып торыңызлар. Мин эшкәригә кереп, хаттатлар язганны укып, нишаным мөһерен салып, сезгә багышлармын. Җарияләр кулыннан ярлыкларны алып, хан эшкәригә узды. Сөембикә дә аңа ярды. Беренче ахирәт тә эшкәригә китте. Хан белән Сөембикә һәр ярлыкны укып, дөрестлегенә инангач, алтын нишанлы кәгазьгә күчереп язгач, барысына да имза салып, мөһер сукты. Нәргәтай 4нче ярлыкны Сөембикәгә сузды. Бусы каян? Диде Сөембикә. Мин сиздермичә генә чыгып, бу якта сүзен сүзгә алтын нишанлыга яздым. Алар 3 дәнәсендә яндырачак. Бу нөсхәсен ышанычлы кешегә калдырып, ышанычлы илнең хакименә тапшырырга буйыр. Бөтен илләр белсен хакыйкатьне. Сөембикә ярсып ахирәтен кышты. Җаным син Нәргәтай ахирәтем, диде Бикә. Аннан соң 4нче ярлыкны Гөлдәрә ахирәтенә тоттырды. Син яшер ярлыкны. Монда калырсың. Бикә мине сөймәде, Гөл җәбер зулымда тотты. Мин аңа хезмәт итмәсмен. Кашып калдым диярсең. Җае чыккач, ярлыкны Кырымга озатырсың. Гөлдәрә ахирәт. Баш өсте Бикәм, шулай булыр, диде. Әзер ярлыкларны тантаналы рәвештә Петр Серебряныйга тапшыру булды. Шуннан соң теге әйтте. Ярлыкны улуг патша Иван Васильевичка күндерермен, диде. Хәзер юлга әзерләнегез. Зөя каласына. Берәү дә селкенмәде. Баскынчы яна кабатлады. Сөембикә дәшмәде. Аның шомырт кара күзләре яшь белән тулы иде. Серебряный кәттә кыяфәтен ташлап, катырып куйган тез буынын сындырып, иркен атлап Сөембикәгә бераз якынайды да, ипле йомшак кына сүз башлады. Мәшһүрә ханбикә, һич тә хафаланма. Иван Васильевич сине хөрмәткә куяр. Бөтен Мәскәү боярларының сиңа олы сөйгесе бар. Улыңа да, якыннарыңа да һич ни булмас. Зинһар, киенегез. Сөембикә 2 ушы белән йөзен каплады. Ул тавышсыз гына җылый иде. Булатбәк ишарәләде. Берничә урыс вә Булатбәкнең берничә кешесе өй эчендәге нәрсәләрне булгап-булгап сандыкларга, капшыкларга, киң җәймәләргә тутыра түйни башлады. Берәү дә сөйләшми. Хәтта Петр Серебряный да нишләргә белми. Бары тик Булатбәк Ширин генә әйбер җыючыларны ашыктыра. Үтәмеш Гәрәй хан бичара карышкысын яшерер җай эзли иде. Ул аны
җиңенә тыгып карады, сыймады. Аннан соң артына кашырды. Ниһаять, кеше күрмәгәндә генә ул карышкыны кәмәрен шишеп, эшкә, култык астына кысты. Сөембикәнең ахирәтләренең әйберләре салынган сандыкларны ат арбасына салдылар. Өй җиһазларын, ганимәт малын, җиңгән ягала торган кораллар, хәзинәне Мәскәүгә озатыр өчен исемлек язып алдылар. Сөембикә йортының эше бушап калды. Бары тик Үтәмеш Гәрәй хан утырган затлы көрси белән сәкегә идәнгә җәелгән 2 келәм генә алынмый калды. Көрсидә хан утыра. Келәмнәр өстендә Сөембикә, ахирәтләр баш орып җылый. Петр Серебряный әкрен генә Сөембикәгә эндәште. Кузгалырга вакыт, диде. Шул сүзне ишетүгә, дошман кулыннан йылып алырга теләгәндәй, ахирәтләре Хуҗабикәне урап, кочаклап, тагы да катырак җыларга тотындылар. Сөембикә күз яшьләренә тыгылып: "Ахирәтләрем", диде. "Мин сезне азат итәм. Сез үз ихтыярыгызда. Кем минем белән Мәскәүгә йөреп куллык изаларын татырга тели, кем монда калырга уйлый, һәрберегезнең үз эше. Мин сезгә моннан ары ханбикә түгелмен." Шул чак Гөлдәрә ахирәт эшкәридән атылып чыкты да, бар көченә кычкырып: "Мин монда калам! Синнән күп зулым күрдем! Инде дә кан яшь түгәргә истәмәем!" дип, төенчеген тоткан килеш тәрәзә төбенә менеп утырды. Сөембикә әйтте: "Ихтыярың, Гөлдәрә ахирәт", диде. Сөембикә аяк үрә басты. Үтәмеш Гәрәй хан көрсидән сикереп төшеп, анасына килеп сыенды. Ахирәтләр дә аякланды. Петр яныннан үтешли ул: "Соңгы гозерем бар баскынчы түрәгә", диде. "Тыңлыйм сине, ханбикә", диде Серебряный. "Мәрхүм ирем Сафа Гәрәй хан кабере белән бахилләшергә рөхсәт бир", диде бикә. "Караңгы төшкәнче Зиягә кайтып өлгерергә кирәк иде. Белмәссең, я төн эшеннән татар гаскәре чыгып, хан белән Сөембикәне коткарыр өчен сугыш башлар. Ләкин Сөембикәнең гозерен үтәмичә дә ул моннан тыныч китә алмас кебек. Ул ханбикәне әсир алмас та иде, әмма бу эш аның ихтыярыннан тормый. Мәҗбүрият аннан өстен, каһәре Мәскәү каты бәгырле, кырыс холыклы боярлар белән Иван тагын да рәхимсезрәк. Бәхилләш, ханбикә", диде баскынчы кенәз. Сөембикә Үтәмешне җитәкләп эшке кирмәнгә, ханнар зиратына таба китте. Хан күчәсеннән эшке калганың хан капкасына 160 куш адым, капкадан каберстанга 1000 адым икәнен Сөембикә бик яхшы белә. Бу араны ничә тапкыр адымлап санады ул. Жан Гали каберенә йөргәндә, авыр уйларыннан арыныр өчен гел шулай санап атлый иде Сөембикә. Шушы таныш сукмаклардан соңгы тапкыр кафир кылы буларак узармын дип уйлаган идеме соң ул? Мәгънәле төшләр күрүе, юраучыларның әйткәне юш килүе турында уйлый иде ул җәяү барганда. Хумай кышы да, Хызыр Ильяс та аңа төшендә килде. Сөембикә 2 тапкыр ханша булды. Ирамбах гелән төшкә кереп, ул ниһаять язмыш вә Аллаһ Тәгалә кодрәте илә үзенең бакчасын төзеде. Казанда Кабан күле буенда табигатьнең гүзәл бер пычмагында Сөембах пәйда булды. Инде дә төшенә кергәнчә дә, әүлиялар юравынча да, аңа угыл ылан бирәчәге әйтелде. Тик гөнаһ шомлыгына каршы, юраганы юш килгән саен, Сөембикә гелән кара кышны күрер иде. Сафа Гәрәй ханны шымчылар үтерер алдыннан, атны электә ул төшендә кара кышны күрде. Кыршак угланның тармар килүе вакытларында да, төшендә дә, өнендә дә, түбәндә генә ышып йөрүче кара кышны шәйләде. Җиһанга туганнан бирле Сөембикәне бәхет кышы Хумай белән афәт бөркете кара кыш. Җиһанга туганнан бирле Сөембикәне бәхет кышы Хумай белән афәт бөркете кара кыш сагалады. Һәм, ниһаять, ханбикә күчә буйлап Сафа Гәрәй хан каберенә таба барганда да күктә, Казан шәһәре өстендә кара кыш пәйда булды. Хан капкага үрелеп килгән халыкны зиратка кертмәделәр. Сөембикә, Үтәмеш хан, ахирәтләр, Петр Серебряный, Булат бәк һәм сакчылар гына эшкә узды.
Калган урыс гаскәре халыкны Сөембикәгә якын җибәрмәс өчен капкага аркылы басып калды. Сөембикә ат араннары яныннан үтте. Уза-узышлый юл өстендә очраган һәр мәчеткә тәгъзим кылды. Башын күтәрә төшеп, кырылтай җыйналышлары уза торган диван сарайының 8 манарасын күреп алды. Манаралар шалма ураган Шәйхелислам кеби Сөембикәгә гамьсез карыйлар сыман. Хан мәчете минбәрендә азан әйтәләр. Аңа барча манаралар җавап бирә. Әнә, Бәкләр бистәсендәге манараларның тавышы аларга кушылды. Тышкы шәһәрдәге Арча кырындагы Кырайыш бистәсендәге мәчетләр, Кара бистәдәге дистәләгән мәчеттән мәзиннәр халыкны намазга чакыра. Гаҗәеп моңлы, искиткеч матур әһәңле азан, кайгылы азан иде бу. Ни өчен соң азан шулай бәгыр тураклагыч хәсрәт моңына манчылган? Сөембикәгә генәме ул шулай тоела? Әллә азанчылар Сөембикә белән хушлашу билгесе итеп авазларына шундый фаҗига аһәңе өстәгәнме? Казан өстендә азан тавышы йөри. Бөтен җан иясе азан тыңлый. Петр Серебряный да 1000 авазлы азанны тыңлый. Хәтта баскынчылар да азан шаукымында үнсез иде. Мөселманнар намазга кереште. Сөембикә, Үтәмеш вә ахирәтләр Кызыл манара янына намазлык урынына кайсы чапанын, кайсы ябынчасын җәеп сәҗдәгә егылды. Казан йорты икенде намазы укый. Күктә, Казан йорты өстендә кара кош оча. Намаздан соң Сөембикә хан зират капкасыннан узды. Мөселман хатыннарына зиратка керергә һич ярамый диләр дә, әмма Сөембикә бу йоланы тотмады. Ул инде йола гадәт кануннарына буйсынмый. Аның хәсрәтле, әмма әмирана карашын күреп, Мөҗавир агай капканы җәт кенә ачты. Сөембикә угылы Үтәмеш вә ахирәтләре белән каберстанга керде. Мөҗавир капканы япты. Петр Серебряный белән сакчылар капкага терәлеп калды. Гәүрәтләр кергәндә бик җиткән, дип мыгырдады карт. Кәфергә ни нәмә калган анда, хан зиратта? Хансарай белән диван сарай арасындагы бу зиратта ни барысы 7 кабер. Шыңгыз нәселеннән булган 7 ханнан соң 8нче гүрдә кем ятачак? Улуг Мөхәммәдтән башлап Казан мәмләкәтендә 13 хан торса да, 7сенең генә гүре шушында. 13 ханның исәне Шах Гали Зия каласында 3нче тапкыр хан булып утырыр өчен тәхет бушаганны көтә. Казанның хакыйкый ханы Үтәмеш Гәрәйдә исән-сау, ул кул сыйфатында Мәскәүгә китәчәк. Гүре кайда булыр? Билгесез. Мамык ханны Нугай сәфәрендә үтерделәр. Каберенең кайда икәнлеге дә мәгълүм түгел. Габдел-Латиф хан белән Илһам хан Мәскәү куллыгында гаип булдылар. Каберләрен белгән адәм юктыр. Сөембикә беренче кабер янына килде. Бу Улуг Мөхәммәд хан төрбәсе иде. Адәм биеклегендәге баш ташның 4 ягыда язулы. Ян якларында аятләрдән кыйдгалар чыкылган. Кыйбла ягындагы язу калку хәрефләр илә язылган. Коръәннән кыйммәтле гыйбарәләр тизмәсе. Баш ташның икенче ягында батырып язылган төркичә язу. Тарих 848дә 1445 елда Шәхбан айының 15нче көне ирди кем Улуг Мөхәммәд хан катил кулы аша Дарыл Фанадин, Дарыл Бакага рихләт итте. Хак Тәгалә рәхмәт кыйлсын. Сөембикә якыннары белән шүгәләп, пышылдап дуга укый башлады. Дугадан соң Сөембикә әйтте. Казан ханнарыннан иң куәтлесе, иң батыры, бөек җиңүләр яулаганы, киң күңеллесе, олы җанлысы син булдың, Улуг Мөхәммәд хан. Олы җанлы, киң күңелле булганга, син бөек сарайның алтын тәхетендә узак утыра алмадың. Бишара 2нче Василий Иван угылына син Мәскәү тәхетен үз кулың берлә бирдең. Василий сиңа мәңге тугры булырга ант ичте. Аягыңа егылып куанды. Син бәләгә тарыгач, мәкерле, булдыксыз энең Кечек Мөхәммәд белән Мансур сине сарайның алтын тәхетеннән китәргә мәҗбүр иттеләр. Син
үз дустың Мәскәү кенәзе Василийга йөрдең. Ләкин ул ярдәм урынына сине кылыч белән Беләү каласыннан куарга алынды. 1000 кылычлык гаскәрең берлә син Василийның 30 меңлек явын туздырдың. Яна килеп, Василий мәлгун сиңа кылыч күтәрде. Ук атты. Анда да син дустан дошманга әйләнгән Василийны җиңдең, харап кылдың, әсир иттең. Анда да син миһербанлы булдың, Улуг Мөхәммәд хан. Мәскәүнең җиңелгән вә авыр җәрәхәтле кенәзенә дәва салып, ярасын бәйләп, Мәскәүгә җибәрдең. Василий сауга төшкәч, күп гаскәр җыйнап, синең өстеңә тагын яу булып килде. Анда да син түздең, рәнҗү сакламадың. Ниһаять, син яңа үз баш мәмләкәткә нигез салдың, күп җиңүләргә ирештең. Беләү һәм Морым калаларындагы җиңүләрең сине бөтен дөньяга мәшһүр итте. Бу турыда дошман тарихчылары киңәеп дөресен язарга теләмиләр. Үз ягыбыздагы ханнар вә үтек тарихчылар бу бөеклекләреңне күрмәмешкә салышалар. Чөнки алар җихад вә газават юлында шәрки борыны хәтле дә гамәл кыла алмадылар. Табылыр шундый галим гөләмә, табылыр шундый шагыйрь шигәрә, кайсыларыдыр ки сине дә хурлар. Галимбәк түрә рәхбәрлегендәге Казан хәрәмиләр кулында кол булып яшәсә, Казан илен син мәшһүр әйләдең. Мөслим вә төрки татар өчен син кылган фидаилек, син исраф иткән гайрәтне бизмәнгә салсаң, синнән соң килгән ханнарның кылганын басар иде. Хак Тәгалә кодрәте илә килер бер көн, син кылганнарны торыннарың яткәр итәр, сиңа алтын һәйкәл куяр. Амин. Туфрагың нур булсын, урының җәннәттә булсын. Аннан соң Сөембикә, Үтәмеш Гәрәй хан ахирәтләре белән бергә Мәхмүд хан төрбәсенә керде. Төрбә эчендә башташта шундый язу бар иде. Ходаның рәхмәте улсын анларга, анлар лайык ирде дуга кыйлырга. 871-дә улды фанасы, Энҗү Җәүһәрдин улсын яткан бәнасы. Улуг Мөхәммәд хан угылы Мәхмүд хан рухына дуга укыгач, Сөембикә яна әйтте. Эй Мәхмүд хан агабыз, син йортыбыз өчен жасуранә яулар шапкан, курку белмәй, дошман илә орышкан адәмсең. Синең каһарманлыкларыңны санап, сүз төкәнмәс. Гали вә Рөстәмнәрдән һич ким түгелсең. Син атаңны астыртын дошманнардан саклый алмадың. Куәтеңә масаеп, гамсезлегең сәбәбе илә үзеңне дә саклап кала алмадың. Мәскәү кенәзе Василий шымчылары кулыннан Дәрел Бәкага күчтең. Синең үлемең буынсыз улың Хәлилне утыртырга тәхет бушату өчен кирәк иде. Куәтле үз баш дәүләт төзеп бетергәч кенә син шәһид киттең. Гайбәт илә сине күп изделәр. Имеш, син атаң Улуг Мөхәммәд ханны үз кулың берлә үтергәнсең. Дошманнарың сине каралтыр өчен өстеңә шундый пычрак чәчте. Аллаһ Тәгалә каршында гөнаһым булмагач, кеше сүзенә гамем юк дип яши бирдең. Әмма гайбәт инде. Ул үлемсез, ул зәһәр агу кебек, тәнгә генә түгел, аңга керә, нәсел тукымның канына, хәтеренә сеңеп озак саклана. Ниһаять, тышкы вә эчке дошманнарың угылың Хәлилне бу ялганга ышандырдылар. Син үз балаң кулыннан үттең. Туганны туганга, диндәшне диндәшкә, карындашны карындашка өстерүче һаман шул, атаңның яман дусты Василий булды. Хакыйкатьне томалап була, әмма ул таш астыннан үскән чәчәк кебек барыбер чыгачак. Бу хакыйкатьне мин яздым. 3 нөсхәсен 3 ышанычлыма тапшырдым. Хакыйкать оныкларга, торыннарга барып ирешер иншалла. Синең рухың өстеннән ата үтерүче дигән ялган алыныр. Үзе тәрәт кыйлып та башкага, гөнаһсызга сылтап сәясәт ясау Мәскәү кенәзләренең төп ысулы. Халык моны аңлар, Аллаһ буйырса. Туфрагың мамык булсын, урының оҗмахта булсын.
Амин. Хәлил ханның кабер ташы шома, буш иде. Анда дога да юк, шигырь дә юк, бар тик исеме, туган, үлгән елы гына чыгып язылган. Сөембикә әйтте: "Я Илаһым, син мине кичер. Кичер мин гөнаһкарны. Мәрхүмнәр турысында бары яхшы сүз генә сөйләү лазым. Әмма мин үз йортына зыян кылганнар хакында ничек яхшы сүз әйтим? Ялган өчен син җәзаларсың, Ходаем. Тугры сүзем өчен кулыңны ни көтә?" И Хәлилчәк хан! Каның Шыңгыз батыйлардан ирсә, җаның Улуг Мөхәммәдтән иңсә, тумышың ук сине кара бәхетле кыйлса, нә идәрсәң? Атаң канын коймак илә менеп тәхеткә, ирештеңме бичара син бәхеткә? Нугай, Кырым, Хаҗи Тархан һәм Казанда синдәй мәхлуклар үрчидер шул. Ни аяныш, һич була алмадың балих, буең үсеп, аклың калды зәгыйф. Дошман кытыртыгы илә күңелеңдә йөрттең кинә һәм саныштың хан атаңны. Әлбәт син акларсың кыйлмышыңны. Мәхмүд атам бабамны буды, үлтерде диярсең. Һич дәлилсез, һич тәфсилсез ничек инандың дошман сүзенә вә олуг гөнаһ алдың үз өстеңә. Һәм гөнаһың сине харап итте. Үз хәнҗәрең кирде бәгыреңә. Синең өчен мин хөкемдар түгелмен. Аллаһ әйтер, ахыр җиткәч, ахыр сүзне. Җавапка син тәйяр булың. Мәтәмчеләр Ибраһим хан каберенә килеп җитте. Баш таштагы матур язу, язуларга язу үрнәгедер. Имән агач иелмәс дүр сынмам диеп, үлмәс ханга ук тиеп дүр үләмен диде. Хатыннары йыглаша дур, хур буламыз дип Ходай. Угыланнары суйынышә, хан буламыз дип Ходай. Ибраһим хан рухына Сөембикә ихлас дуга кылып диде ки: "И Мәхмүд улы Ибраһим хан, ханыбызның 4-нчесе. Батырлыкта син бабаң Улуг Мөхәммәдтән ким түгелсең. Усаллыкта атаңнан син өлгө алгансың. Казан өчен күп дошманның башын кабак кыйгандай һәм кыюрсың. Бөек эшләр майтарып, Идел өчен дастаннарга кирдең, Ибраһим хан. Атаң өчен Аллаһ алды кулың белән. Хафа булма, онытылмассың. Син хәрәми дә, юл басучы да түгелсең. Син хөкемдар ирдең агаң тәкъдиренә. Хөкемеңне Сәйед, Шәйхелислам вә муллалар хуплап әйтте. Хәлил ханны хурлап әйтте. Шит мәмләкәт файдасына кануни ханның җанын кыйганга җир йөзендә йөрмәк хәрәм диде. Син рәхимсез булдың, Ибраһим хан, илең динең дошманына. Ата булдың ятим үксез вә юксылга. Астыртыннар, шымшы вә кан дошманнар сиңа бөһтан яқсалар, әйтәдер кем: "Җәүһәр нәҗистән дә тәмиз калур кем зыянкар кешене үлтерсә. Гүрең якты булсын. Амин." Укыдылар алар Мөхәммәд Әмин ханның баш ташында. Галимләргә тәрбият кыйлган, заһидларны сүгән, мәсҗидләрне гыймарат кыйлган, үксүзләрне асраган Ибраһим вә Нурсултан угылы Мөхәммәд Әмин хан зираты торур. Хак Тәгалә рәхмәт мәсрур кыйлып, Кәүсәр шәрабы берлә кандурсын. Сөембикә әйтте: "Мөхәммәд Әмин хан, сиңа сүзем. Әйтер кемнәр сине дошман диеп, әйтер сиңа кайберәүләр бөек шыңкар диеп, һәрсе дә мәгълүм дәрәҗәдә хаклы булыр. Син бутадың дөньяны, дөнья сине бутады. Мәскәү белән Казан ике ут арасы, син шул арада яндың, Әҗем ханым. Һәм бер вакыт син айныдың Мәскәү хәмереннән, үзбаш булып мөстәкыйльлек син яуладың шөкер. Әмма һаман Мәскәүгә син тез йөгендең. Шын дөресен әйтәмен ки, син шулай да бөек хансың. Ширек гасыр бер тәхеттә утырмак һич кемгә дә әйләмәде насип. Син орышсыз яшәттең үз халкыңны. Мәдәният, гыйлем, шигърият чәчәк атты син торганда. Үзең шагыйрь, Бабур Султан сыман, үзең маһир бөек улуг бәктәй. Ах дип әйтәм, шак иртәрәк айныш кирәк иде исерткечтән. Уйгандың да мәңгелек йокыга талдың.
Соңгы сәясәтең ярамады Мәскәү түрәсенә. Һәм астыртын шақты сине жылан, күкрәп торган ир чагында вафат кылдың улуг Мөхәммәд Әмин хан. Булган гөнаһларыңны Аллаһ ярлыкасын агыр заман таңында. Амин. Зиярат кылучылар хузурында Жангали хан төрбәсе пәйда булды. Башташны Сөембикә үзе гамәл кылдырган иде. Бер сүрәдән башка һич сүз юктыр бу мәрмәрдә. Төркичә 4 юл калкытылган. Үлем ул киң капкадыр, юктыр аңа сыймаган. Кемдер яман кулдан үтә, кемдер үз теләге белән китә дөньядан. Сөембикә инде күптән җылы иде, әмма аның күз яшьләре бәгыренә бөялгән иде. Кабер катына килеп бикә башын иде. Озак сүзсез торды. Аннан әйтте. Гомерең озын булмады, Шейх Әүлияр угылы Жангали хан. Ни аяныш ки, сабый булып тудың, сабый булып яшәдең, сабый килеш вафат иттең. Ни гаҗәп ки, Казан ханнары елдан ел зәгыйфләнә, кешерәя, юашлана дип әйтүем. Төрки ислам дөньясында тәхет варислары кырау суккан гөлләр кеби шәлперәя, иртә һәлак була. Батыйлардан, Үзбәк ханнан, Туктамыштан соң алтын тәхетле сарай урдасында ханнар умырткасыз, ирлексез вә җаһилгә әверелеп бетте. Борынгы ата-баба шөһрәтенә куанып, кымызга хәмер кушып эчә торгач, мәхлуккә әверелде. Борынгы бабаларыбыз каршында тизгә төшеп ярлыкау сораган дәүләтләр хәзер үзләре безләргә хаким. Хәзер синдәй ханнар Мәскәүгә барып, патша алдында гына түгел, гап-гади бер урыс кенәзенә баш ора. Кичер мине, Жангали хан, син шуларның берсе идең. Син шуышып та бәхет тапмаган күк, үзбаш булырга омтылып та бәхет тапмадың. Кара язмыш илә яратылган бәндә булгансың икәнлә бахыр. Аллаһ сиңа хөкемдар. Амин. Сөембикәнең калтырауык тавышы кинәт өзелгәндәй булды. Ул инде күз яшьләрен тыя алмый иде. Алар Сафа Гәрәй хан төрбәсенә килделәр. Бу төрбә бөтен ханнарныкына караганда да бай, мәхәббәт иде. Сөембикәнең өзелеп сөйгән иренә куйган соңгы ядкәре шушы булды. Таштагы сүзләрне Сөембикә яшь аралаш кычкырып укый башлады. Җегетләр күрке күгелләр күзгүсе. Вәл хәйләт зиләямуту. Үлем сәне алып сөенде. Үксез калып җаным киенде. Фатих угылы Сафа Гәрәй хан Баһадир зираты торур. Тарих 957-дә жасуслар кулындин вафат улды. Хак Тәгалә рәхмәт кыйлсын. Соңгы сүзне әйткәндә, бикә олы хәсрәт авазы илә көйләп, тулгап сөйли башлады. Ахирәтләре йола кушканча бузларга кереште. Алар башта эштән генә ыңгырашкандай, күкрәк тавышы белән генә кайгы җыру башладылар. Сөембикә ире мәрхүмнең туфрагына багып әйтте. Дөньяга мин тудым, кул булырга түгел. Ахирәтләренең күкрәк авазы бугазга менде, алар көчлерәк бузлы иде. Кул булырга түгел. Бу дөньяга мин карау хатын булырга түгел. Карау хатын түгел, диде ахирәтләр. Бу дөньяга мин сөймәгәнгә түгел. Бу дөньяга мин баласыз тол калырга түгел. Бу дөньяга мин синең сәүгеле хатының булмак өчен тудым. Бу дөньяга мин хан булачак углан тапмак өчен килдем. Бу дөньяга мин гөлбакчалар үстермәккә килдем. Ханбикә дә мин булдым. Варисыңа углан таптым. Казанны гөлбакчага күмдем. Мәдәният, гыйлем вә фән гамәлен мендердем мин ияргә. Барда Аллаһ кушканча мин ниятләгәнчә була килде. Сафа Гәрәй хан ханыкаемны һәлак иттеләр. Һәлак иттеләр. Ахирәтләрнең киләп җылавы куәтләнгәннән куәтләнә барды. Бу мизгелдә инде Сөембикә дә кычкырып җылый иде. Таш табутны сыйпый ул
Я Ходаем, мин нишләрмен синнән башка? Үзең булмасаң да каберең юаныч иде. Инде хәзер кабер туфрагыңнан да айыралар, дип тәкрарлады. Айралар, дип күтәреп алды ахирәтләр. Айралар, кайралар, бикәбезнең канатларын кайралар, кыл итәләр хан бикәне. Җәберләрдән җан интегә. И Казаным, зулым күргән кара тәкъдирле Казаным. Мин дала кызы сиңа килдем. Синнән мәртәбә вә назлар алдым. Җаныкаем Сафа ханым, син булганда мин оҗмакта идем. Син булганда Казан мәгърур иде. Күрең Сафа Гәрәй хан. Бүгеннән соң бу каргалган йортта кыелыр кан, кыелыр җаннар. Мөслим каны сугарыр бу туфракны. Сөембикә җылаудан тулгауга күчте, тулгау бузлауга үрелде. Ни сәбәптән мин булдым гөнаһкар? Гөнаһымны әйтеп биргел җаллатлар. Гөнаһымны әйтеп биргел җаллатлар. Зулым илә килеп кулым багладың, пак тәнемә нәҗес кулың ташладың. Гүл бакчамны хәтәр изеп ташладың. Бай тәхеттән хурлап мине һәйдәдең. Нинди гөнаһ кылдым, җаллатлар? Гөнаһымны әйтеп биргел җаллатлар. Шәһре Казан манарасы 1006-дыр барчасы. Монда калган бәндәләрнең күл-күк агар күздән яше. Гаҗәп иде Казан юлы. Ул юлларда дошман тулы. Бу Казанда торганнарның күл-күк агар кайнар каны. Әлфирак, әлфирак. Бәхил бул Сафам. Бәхил бул. Бәхил бул Казан. Бәхил бул. Ахирәтләр иңрәп җылый, Үтәмеш Гәрәй хан атасының баш ташына багып, тораташтай катып калган. Ул ир кеше, ул хан. Аңа җылау килешми. Ул култык астына яшерелгән атасының карышкысын катырак кысып, мәтәм эчендә гизә. Сөембикә тавышы илә калыкты да тузанлы учлары белән битен каплады. Ахирәтләр дә нәкъ бикә кебек эшләде. Ханзираттагы тавышы, хәсрәт авазы, үзәк өзгеч фирят хан сарайга бәрелеп, диван сарайга тиде. Аннан 8 манарага таралды. Ул манаралар Казанның биек биналарына тапшырды. Казан елгасы, Кабан күлләре, Идел ярлары, кыллыкка төшкән Сөембикә җылавын ишетеп торды. Кара халык эш ташлап, сәҗдәгә йыгылды. Алар да райды. Баскынчылар да шумлы бер халәттә булып, тын гына торды. Петр Серебряный кояшка карый, үзе һаман борчыла. Төш күптән авышты. Кояш салмак кына офыкка тәгәри. Ә фирят йоласының бетәргә исәбе юк. Сөембикә 2 яңагын тырнап суеп битерде. Бүтән ахирәтләр дә куркыныч бер сүрәткә керде. Шашкын кыяфәтле бу хатыннарны зират капкасыннан чыкканда күргәч, баскынчылар мылтык төбәп артка чигенә башлады. Тимә! Диде Петр. Төшер пишәлләреңне! Воеводаның тыныч икәнен күреп, сакчылар мылтык түтәләрен җиргә куйды. Ханзират капкасыннан чыккач, Сөембикә Үтәмешне җитәкләп кызыл манарага таба китте. Ни булганын да абайламый калдылар. Сөембикә белән Үтәмеш Гәрәй хан манара ишегендә юк булды. Петр Серебряный тиз генә ишеккә атылып килде. Имән ишек эчтән бикле иде. Бүрәнә тарам! Бүрәнә тарам! Дип кычкырды Петр Серебряный, ләкин аны берәү дә аңламады. Ишекне ватарга! Дип акыргач кына гаскәриләр төрлесе төрле якка йөгереп, ишекне ватар өчен бүрәнә эзли башлады. Ул арада Сөембикә белән Үтәмеш манараның 2нче катында мөнбәрдә күренде. Петр әллә кайчан аңлаган иде инде. Бүрәнә белән ваткалаганчы Сөембикә белән Сабый хан манарадан сикер белгерәчәк. Петрның зиһене җитез иде. Ул сабыр гына ярдәмчесенә әйтте. Өстән сикерсәләр, шатыр киндерләрен җәеп тотарга 4 якка да 2шәр шатыр әзерлә.
Яшь воевода үзенекеләргә буйрык бирде. Манараның 4 ягына да тире белән киндер катнар чатыр япкыч әзерләп, һәр чатырга 10 сугышчы куеп өлгерделәр. Манара 7 буынлы иде. Әмма каланы тупка тотканда, ышламы белән өстәге 2 каты җимерелгән булу сәбәпле, астан 5нче каты исән иде. Сөембикә манарасы Сөембикәнең китек бәхете сыман тырпайып калган. 5нче кат кирпеч ватыклары балчыкка каткан калаклар, измәгә буялган тагараклар белән тулган. Ниһаять, Сөембикә соңгы катта күренде. Үтәмешне дивар каплый. Бикә иелеп нидер эшләде күрәсең. Ул измә тагарагын каплап, тагаракка кирпеч ватыклары куйды бугай. Дивар өстендә Үтәмеш Гәрәй хан пәйда булды. Аннан Сөембикә калыкты. Аның шашкан кыяфәтен күреп, халык, яугирләр аһ итте. Гүзәлләр гүзәле бер ханым белән шәше башы тузган, баш япкычсыз бер зат арасындагы уртаклыкны аңлатып булмас иде. Шашкын хатын куәтле күкрәк тавышы белән аска табан кычкырды. Гәүһәршад бикә! Булат бәк ширин! Колакларыгызны торгызыгыз! Сафа Гәрәй хан хәләле Сөембикә исемиле, Сафа Гәрәй хан угылы Үтәмеш Гәрәй хан гомере илә әйтәмен ки, Гәүһәршад бикә, Булат бәк ширин, кафирләр, мәҗүсиләр, дөньяның иң кабихләре исламга зарар кыйлса, ул табигый ки. Ул зарарны аклап була, аңлап була, яклап була. Чөнки алар кафирләр, мәҗүсиләр тәһарәтсездер, нәҗисләрдер. Әмма ислам йортына, Казан Идел, Нугай Кырымга Гәүһәршад бикә белән Булат бәк ширин вә аларның ире салган зыян зәхмәтне дөньяның бөтен кабахәтләре бергә җыйналса да эшли алмас иде. Гәүһәршад бикә Сөембикә манарасыннан ерак түгел генә салынган карашы йортыннан шарлактан карап тора иде. Ханзираттагы бузлау җылауларны баядан бирле рәхәтләнеп күзәтә иде ул. Хәзер манарадан үзенә төбәп әйтелгәннәрне тыңларга дучар булды. Тыны капланган Булат бәк шарлакка хатыны янына киңәш сорап менде. Мышнавыннан ук бикә ирен таныды һәм борылып бакмастан зәһәрле итеп әйтте. Кая җәяң, кая угың? Бикәм, диде бәк, янымда кылыч та хәнҗәр генә. Ишетәмсең ни сөйли теге кара җылан? Халык ишетә, бөтен илгә тарала. Бер ук белән бер җәя биргәннең кылы булыр идем. Кайда мәргәннәр? Нигә атмыйлар? Дип кычкырды бикә. Сөембикә тавышы көрәя барып бөтен Казан өстенә җәелде. Мондый вахшилекне, мондый динсезлекне, мондый хаинлекне әле тарих хәтерләми. Әмма ишетсеннәр, Гәүһәршад бикә, Булат бәк ширин вә бәгъзе хаиннәр, сезнең бу нәҗислекне тарих вакыт юмас, хан тәгалә ярлыкамас. Сөенмә, Гәүһәршад бикә, ахыр заман ерак түгел. Синең урының җәһәннәмдә. Куанма, Булат бәк. Синең урының Тәмух түрендә. Ахыр замангаcha бу заманда ук җәзасын алырсыз иншаллах. Каргышыма каршы, Гәүһәршад бикә, синең сихерең куәтсез калыр. Мин түгел, минем телем илә сине Аллаһ үзе каргый. Син, Гәүһәршад бикә, бабаң Уллуг Мөхәммәднең канын, атагыз Ибраһим ханның, абзагыз Әҗем ханнарның канын агызган токымнан. Изге Коръәнне кафир нәҗисенә бутаган гөнаһкардыр. Нәләт төшсен нәселеңә, сөякләрең Тәмухка шаук үзең төрткән утта янсын. Каргыйм, каргыйм, кара каргыш илә каргыйм. Каргышым кабул булыр. Сөен, Гәүһәршад бикә. Әнә алдында кафир яугирләре абзаң Мөхәммәд Әмин хан кабрен изә. Сөенешеңнән сикер, кара җылан Булат бәк. Хан сарайның изге баскычларын тәһарәтсез яугирләр таптый.
ян башына затлы кылыч таккан, киндигенә кыйбат хәнҗәр аскан, куркак жанлы, бака канлы Булатбәк. Кая синең ирлегең? Кайда синең бәклегең? Туфрагыңны кәфир тапты. Яу чырае күрмәгән, кылыч тота белмәгән, гомерендә бер дин дошманны багышламаган, дошман önендә тизген кантармаган. Туфрагыңны кәфир тапты. Яу чырае күрмәгән, кылыч тота белмәгән, гомерендә бер дин дошманны багышламаган, дошман önендә тизен чүккән куркак Булатбәк Ширин. Гәүһәршат бикә жылан чаккандай үрсәләнә, бармакларын тешли-тешли бәргәләнә. Булатбәк җәягәме китте, әллә хатыны янында торуга караганда башка бер җирдә булуың меңелеш артык дипме, юкка чыкты. Сөембикәнең сүзе төкәнде. Ул арада Үтәмеш үрмәләп диварга менде. Аягүрә басып ул: "Казан тәхетенең кануни ханы Үтәмеш Гәрәй хан сүзем!" дип кычкырды һәм карышкысын өскә күтәрде. Шул чак мылтык дөпелдәде, ук сызгырып очты. Үтәмеш Гәрәй хан аска егылды. Карышкысы кулыннан аерылып, дошманнар аяк астына төште. Җыелган халык та, баскынчы яугирләр дә бердән үкереп ах итте. Баласын тотарга үрелдеме, Сөембикә башы белән чүмәлде дә аска очты. Халык диңгезе үкереп куйды. Пётрныкылар шатыр каплавышын җәеп, каты тарттырып өлгерде. Үтәмеш белән Сөембикә бер-бер артлы тыгыз җәймәгә килеп төште. Үтәмешкә берни дә булмаган. Сөембикәнең иң башында ук иде. Кем угатты Сөембикәгә? Кем ханга мылтык төбәде? Шөкер, тигезә алмады. Ук Казан ханына, хан бикәсенә юнәлгән икән, димәк, бу туфракны кара язмыш көтә. Атучыларны эзләтергә теләүче булмады. Урыс яугирләре Сөембикә белән Үтәмеш ханны шатыр япмасына ураган килеш арбага салды. Петр Серебряный хан карышкысын алып ярдәмчесенә бирде. Халыкның бер өлеше үкереп яугирләргә ташланды, ләкин Петр хәселен күргән иде инде. Арбаны урап алган гаскәр халыкка 1000 мылтык терәп атты. Берничә кеше әче тавыш белән егылды, бәргәләнә башлады. Күбесе курку шаукымында бер-берсен таптый-сыта, каша йөгерә чигенде. Аяк астында унлап канлы, изелгән мәйет калды. Мәскәү воеводалары рәхбәрлегендә баскынчы гаскәр Сөембикә йортындагы малларны, идән астындагы, ялган юлдагы хәзинәләрне арбаларга төя бетерде. Казан елгасындагы бәрек рыхтымнар янында җилкәннәре төшерүле, ишкәкләре күтәртүле көймәләр Сөембикә малын көтеп тора. Ишкәкләре күтәртүле көймәләр Сөембикә малын көтеп тора. Казан елгасына чыккач, Сөембикә көймәләрне санады. Алар 12 дана иде. Китаплар, дәфтәрләр, Коръәннәр, киемнәр, Сафа Гәрәй, Жан Гали, Үтәмешнең затлы кораллары, иярләр, алтын-көмешләп тегелгән йөгәннәр, эшлияләр, савыт-саба, алтын-көмеш кашыклар, шәмдәлләр, кызыл мал, чулпылар, хәситәләр, яка чылбырлары, беләзекләр, Һиндстан, Кытай, Мысыр, Болгар осталары чүкегән кыйбатлы җиһаз, сөяк сандалилар, көрсиләр, таслап-таслап куелган чин ефәге, бәрхет, алтын укалы ябынчалар әнә шул көймәләргә шыплап төялде. Аскы юлларның асылын төшенмәсәләр генә ярар иде. Андагы хәзинәне тапмасалар, булар белән карыннары йыртылсын. Ширмеш җәяшеләре, чуаш, татарларның урманга качканнары урыс каравылын кырып, яр буйлап саклап баручы атлыларны суеп, бу байлыкны кайтара алмас микәнни? Ни өчен, ни сәбәпле Сөембикә углы Үтәмеш Гәрәй хан белән Кызыл манарага менде икән? Казан халкына соңгы сүзен әйтергәме? Гәүһәршат бикә белән Булатбәк Ширинне фаш итәргәме? Әллә әсир төшмәс өчен углы белән үз манарасыннан сикереп үләр өченме? Үзен, баласын шулай үтерергә ният кыйлган булса, аяныч аның теләге ашмады.
Сөембикә белән Үтәмеш Сафа Гәрәй хан салдырган манарадан егылып үлгән булса, яхшырак булыр иде. Үтәмеш Гәрәй хан атасы белән бер туфракта ятар иде. Сөембикә гәүдәсе ихтимал манараның нигезендә, төрбәдә яки Сөембахта булыр иде. Казансу күпере янында тоткыннарны арбадан төшереп көймәгә утырттылар. Бу көймә Сөембикәне алып китәр өчен махсус бизәлгән, матур җиһазландырылган иде. Көймә борынына да, ян якларга да ныклы сак кенәзләр генә куелды. Атлы гаскәр камалышында алдан 2 зур көймә тулы баскынчылар, арттан 6 көймә тулы каравыл тезелешеп китте. Җилкән киереп ян якларда 15-әр ишкәкче, 30-ар булып, бер юлы ишеп, Иделгә таба бик тиз йөзә иде. Бераз баргач, Сөембикә Казан ягына борылып карады. Аппак мәчетләр, манаралар урманы, Хансарай белән Дивансарай арасында китегышлы кызыл манара. Сөембикә манарасы күзгә керә. Зәп-зәңгәр күктә аппак хан мәчете манаралары тагын да аграк, күз явын алырдай ак булып балкый. Хансарайның алтын гөмбәзе байып баручы кояшның кызгылт нурларын кайтара. Хансарайга ут капкан диярсең. Казан елгасы буйлап Иделгә таба матур бизәлгән көймә бара. Матур көймәне сакчы кайыклар камап алган. Матур көймәдә кара язмышлы ханбикә, кол хан вә якыннары бара. Яр буйлап халык йөгерә. Сөембикә җылый, халык җылый. Халык ханбикәгә тартыла. Ләкин яхшы коралланган яр буе атлылары халыкны читкә куа. Сөембикә халыкка омтыла, каравылдагы кенәзләр аны көймә кырына җибәрми. Караңгы төшеп, төн үз хокукларына кирип биткән чакта, Петр Серебряный көймәләре Зөя каласына килеп җитте. Урыс гаскәрләренә, сакчы көймәләргә Сөембикә өзелеп көткән коткару һөҗүме булмады. Сөембикәне Калгай Шах Гали белән боярлар каршы алды. Ханбикә вә аның якыннары өчен табын әзерләнгән иде. Сөембикә сүзсез генә дошман сыеннан баш тартты. Кыннарны бер олы йортка урнаштырып, өй тирәлидә бөтен шәһәр урман су юллары буйлап көчле каравыл, сак куеп, воеводалар мәҗлескә, Ханбикә белән хан өчен әзерләнгән табынга китте. Мөхәммәдияр белән Кылшариф мулла бер-беренә белдермәстән Сөембикә белән Үтәмеш Гәрәй ханны коткару өчен аерым-аерым гаскәр әзерләделәр. Идел йортка, Казанга җаны тәне белән бирелгән батыр егетләр Зөя каласына сиздермичә генә барып, сакчыларны кырып, калага керергә тиеш иде. Кылшариф мулла белән Мөхәммәдияр остаз бер-бере белән киңәшеп эшләсәләр, ихтимал морадларына ирешкән дә булырлар иде. 2 гаскәр түгел, 1 гаскәр белән генә дә бу эшне майтарган булырлар иде. Сөембикә белән Үтәмешнең тәкъдир кыйсмәт дәфтәренә кыллыкта үләргә дип язылганмы, батыр җегетләрнең берсе агаракка, икенчесенең тагаракка тартуы сәбәплеме, бу хәтәр эш бикәр файдасыз булды. Казан өчен сөйләп бетергесез югалту булды. Сөембикә белән Үтәмешнең Зөя каласындагы кайсы йортка ябылуларын ышанычлы кешеләр аша белгәч, Мөхәммәдияр остаз туплаган гаскәр башлыгы Өметбай Мирза үз җегетләрен Гайшә кишүеннән алып чыгып, тау ягыннан алып китте. Кылшарифникеләр Сәхран би рәхбәрлегендә Ослан кишүеннән чыгып, турыдан-туры урман аша юл ярырга булдылар. 2 гаскәр дә каравылларга юлыкмаенча Зөягә бәла казасыз килеп җитте. Таң беленер-беленмәстә алар капкага бәрергә тиеш иде. 2 гаскәр шунда бер-берсен күреп җиргә сеңде. Сәхран би җегетләре атларын яткызып, үзләре ат гәүдәләренә пусып, ук атарга әзерләнде. Өметбай Мирзаныкылар нишләргә белмичә ат өстендә калды. Өметбай сак тавыш белән татарча: "Кемнәр?" диде. Сәхран би дәшмәде. Шах Гали татарларыдыр дип уйлады ул. Мирза тагын әйтте: "Кемнәр? Тавыш бир, юкса турыйбыз", диде. Сәхран би шарасыз хәлдә иде. Ни әйтсә дә эш харап. Өметбай ничә дәшеп тә тавыш бирмәгәч, булар Зөяне саклаучы урыслар дип һөҗүмгә китте.
Алар килгәнне шәйләп, Сахранби атарга әмер бирде. Шабып килүчеләр иярдән ышып-ышып төшә башлады. Ул арада Сахранныкылар атларын торгызып ияргә сикерде. Кылыч орыш башланды. Ике якта да җәрәхәт алганнар «Алла! Алла!» дип кычкыра башлагач, Өметбай Мирза эшнең нәрсәдә икәнен аңлап, җир яры бакырды. «Туктагыз! Бу безнекеләр!» диде. Ләкин соң иде инде. Туганнар бер-берсен турады. Атлар үлем кан исеннән куркып чинап кешнәде, буйрык авазлары белән кыр тулды. Сугыш тавышына зөя сакчылары күтәрелде. Алар манара диварлардан карап күрде ки, капка алдында гына татарлар бер-берсен кыра иде. Сахранби дә Өметбайны танып, «Мирза, нишлисең?» дип үкерде. Эшне аңлап туктаганда, ике гаскәр дә дошман яу уртасында иде. Сөембикәне коткару инде мөмкин эш түгеллеген икесе дә аңлады. Хәзер үлгәнче сугышырга гына кала. Үзара кырышу икесен дә шашкын ясаган иде. Сахранби Өметбай Мирзага әйтте. «Тегеләр боҗрага кушылганчы урманга кирип өлгерә алабыз», диде. Өметбай Мирза кычкырып көлде дә, «Бу төнге оятыбызны йөзебезгә орсыннар өчен исән калыргамы? Юк, мөселманнар, орышып шәһид китик!» дип җикерде. Сахранби дә шашкын рәвештә, «Кылыч сынса хәнҗәр, хәнҗәр сынса теш тырнак бар, сугышып үләбез!» диде. Исән калганнар аркага куеп, атларының койрыгын койрыкка бурып, жан ачысы илә акырып, бихисап күп дошман гаскәренә ябырылдылар. Зия калгасының сак манараларыннан күзәтүче бактаннар бер-берсенә кычкырды. «Кара әле, кара! 50ләп шеби филгә һөҗүм итә!» Ләкин бактаннарның ерык авызлары тиз йомылды. Берничә бөртек татар җегетләренең кара яуга каршы хәтәр орышын күреп, алар телсез калды. Булса да булыр икән батыр йөрәкләр. Дәһшәтле орыш иде бу. Сахранби Өметбай Мирзага, Мирза бүтәннәргә нидер кычкырды. Җегетләр кинәт атларын бер тәртипкә бурып, тегермән ташыдай түгәрәк ясап, бер генә якка чаба башлады. Шул түгәрәк буйлап ыргып чапкан уңайдан җегетләр бер юлы «Аллаһу Аллаһ!» дип кылыч силти. Баскын гаскәренең беренче сафындагы яугирләрнең башлары тәгәрәп төшә тора. Дип кылыч силти, баскын гаскәренең беренче сафындагы яугирләрнең башлары тәгәрәп төшә тора. Дошман атлылары түгәрәкне кисеп, боҗра эченә керә алмыйлар. Мылтыклылар мылтык атар иде, каршы якта үз кешеләре. Шулай итеп, дошман гаскәре тегермән ташын урап баскан килеш, арттан килүчеләргә дә юл бирмичә, баш кистерер өчен чират торырга мәҗбүр иде. Тора-бара түгәрәк тарайды, башлар, башсыз гәүдәләр, яралы атлар аяк астында өелеп, татарлар белән урыслар арасы кылыч җитмәс, ат үтәлмәс булды. Урыслар бер яктан китеп, икенче яктан йөзләгән мылтык атып, татарларның үзләрен дә, атларын да бер атуда үтереп бетерә ала иде. Ләкин бу уй воеводалар башына төшмәде. «Урманга бәр!» диде Сахранби. Өметбай Мирза атын урман ягындагы дошман гаскәре өстенә җибәрде. Ярсу ат үлеменә таба ыргылды. Бер юлы әллә ничә мылтык ат күкрәгенә терәп диярлек атты. Ат алган тизлеге белән үзенә мылтык атучыларга күкрәге белән бәреп, боҗраны өзде дә, ал аяклары тотмаенча яралы күкрәге белән җиргә егылды. Өметбай Мирза атының башы очыннан тәкмәрләп китте дә, башы аркылы 4 тапкыр әйләнеп аяк үрә басты. Аның кулы буш, кулыннан кылычы ычкынган иде. Ул ялгызы басу уртасында басып тора. Аның артыннан боҗра зүгеннән бу якка чыгып унлап татар җигете чаба. Мирза яныннан узганда Сахранби атын тыйды. Өметбай Мирза сикереп Сахранби иярә артына атланды. Алары яныннан гына томырылып, каты мышнап урман ягына татар җегетләре узды. Ике ирне күтәреп, Сахранби аты да аларга иярде, ләкин йөк авыр иде шул. Урман аша төне буе юл сабып та, тегермән ташындагы орышта күпме җигәр киткән. Җегетләр урманга кирип югалды. Сахранби белән Өметбай Мирзаны баскынчылар бик тиз куып җитте. Бер юлы йөзләп мылтык шартлады.
Башта Өмітбай мирза ат койрыгы аша тәгәрәп егылды, аннан соң ат сөрлекте. Сахранби башына күсәк ургандай артка чайкалды. Кылычы җиргә төшеп кадалды. Аты белән алар икәүләп егылды. Сахранби ат астында калды. Бастырып куучылар Сахранби, Өмітбай мирза ат гәүдәләре аша узып, урманга 10 татарны куарга китте. Алар узып киткәч, тигез туфрак кына карайып калды. Урман кочагына яшеренгән 10 җегетнең берсе исән калды. Калганнары дошман кулыннан урманда шәһид китте. Кылшариф мулла белән Мөхәммәдияр хаталарын аңлаган иде инде. Алдан сүзләшмәстән алар коткарылачак Сөембикә вә Үтәмеш Гәрәй хан өчен олаулар әзерләп Идел аръягына Болгар юлына киттеләр. Коткарылган хан белән Ханбикә шушыннан Нугайга озатылачак иде. Болгар юлы чатында алар очрашып, серләрен шишәргә мәҗбүр булдылар. Эх, диде Мөхәммәдияр. Бер-беренең юлына төшеп, кырышмасалар гына ярар иде. Кылшариф мулла да бик пушаманда утырды. Атсыз калган җәрәхәтле 10 башы яурын аларга хәлнең ничек булганын сөйләп бирде. Кылшариф җибәргән 150 углан белән Мөхәммәдияр остаз юллаган 100 җегеттән бары ул гына яурын 10 башы гына исән калган иде. Ике хаҗи кафирләр кулыннан шәһид киткән батырлар рухына җиназа намазы укыдылар. Һиҗрәтдин соң 959-1551 ел тарихында, Кабан елында, әүвәл җомада аеның 26 көнендә Үтәмеш хан белән Сөембикә вә ахирәтләрен, алар белән бергә әсир алынган Кырымлы, Нугайлы кешеләрен, Кышчак угламның хатынын, 2 угылын, кызларын, мирза хатыннарын, балаларын көймәләргә төяп, Мәскәүгә алып киттеләр. Бу хәерсез сәфәрнең башында татарлар ягыннан Бибарс бәк Кыстырев булды. Сөембикә белән Үтәмеш ханны бәйләп, кыллыкка озаткач, Казан мәйет чыккан өй кебек бушап, җансызланып, шомланып калды. Гәүһәршат бикә белән Булат бәк, аларның угылы Нургали бәк иркен сулап, бер бәйрәм ясадылар. Бәйрәм кунакларын озаткач, ата белән ана Нургали бәккә курылтай җыярга куштылар. Аны курылтайда катнашучылар белән аерым-аерым сөйләшеп, ни әйтергә өйрәтеп куйдылар. Зия каласына илче җибәреп, Шах Гали вә боярлар белән киңәшкәч, Нургали бәк курылтайны Казаннан 7 чакрымдагы Ханбулында Сөембикә киткәннән соң 2 тәүлек узгач, өйлә намазыннан соңга билгеләде. Курылтайга диван бәкләреннән тыш дин башлыклары чакырулы булып, аларның рәһбәре Мансур Сәйид угылы Кылшариф имам иде. Курылтайга башлыклары Ходайкыл белән угыланнар, яугирләр, бөтен улуг батырлар да дәшүле иде. Кышчак угылан киткәч, аның урынына Ходайкыл билгеләнгән иде. Курылтайга Казан улылары, бәкләр, ягъни карашылар, мирзалар да килергә тиеш иде. Аларның алдан сөйләүчесе Булат бәк угылы Нургали карашы иде. Хан булмаганлыктан Курылтай түренә түрә булып, мәшһүр карашыларның берсе Бәкләри бәк Булат бәк Ширин үзе утырды. Курылтай һәр вакытта да диван сарайда була торган иде. Күп кеше чакырулы булмаганда, һич югында хан сарайда җыйнала торган иде. Ни сәбәпледер Булат бәк белән Нургали бәк Курылтайны ачык җирдә, хан булында узгарырга булдылар. Бу эш күпләрне аптырашта калдырды. Әмма дә ләкин моның сәбәбе тиздән ачыкланды. Курылтай җыйналып беткәч, өйлә намазын укып, намазлык өстендә тәһлил әйткәч, Булат бәк җыенны башлап җибәрде. Шул чак Курылтайдагылар күрде ки, Казан елгасыннан да, Идел ягыннан да ярга таба, Ханбулынга карап, бихисап күп көймәләр килә иде. Баскынчылар килә. Кырайыш бистәсе ягыннан да тузан күтәрелә. Һич шик юк ки, монысы атлы гаскәр иде. Шуннан да, әрәмәлектән чыгып, Шах Гали кешеләре ат уйната башлады. Көймәләрдән төшеп мылтыкчылар, ялга туктаган чактагы кебек мылтыкларын бер-беренә сөяп өйділәр дә, ушак кабызганда итенә башладылар. Янәсе, алар балык тутачак. Кылшариф имам белән Ирсай бәк Булат Ширингә бакты. Булат җиңүче кыяфәтендә иде. Ул Кылшариф белән Ирсай бәккә елмайды.
Бу елмаю кыймылдасы булсагыз, минем сүзгә каршы төшсәгез, шушында башыгыз киселәчәк, дигәнне аңлата иде. Булат бәк сүз башлады. Аллаһ Тәгалә гыйнаяте илә сезнең хуплавыгызга күрә корылтай дәвам итәчәк. Ил агалары, мөхтәрәм җәмәгать, сөекле карашылар, сарай агалары, мөхтәбәр дин әһелләре, батыр угланнар, гөләмә. Бүген ике мәсьәлә алдыгызда тора. Икесе дә бик тә мөһим. Сүз күп булыр шәт. Әмма бу мөһим мәсьәләне хәзер хәл итмәк өчен сезләрнең кыйммәтле сүзе кирәк. Әүвәлге мәсьәлә. Буш тәхеткә Шах Гали калгайның утыруын үтенеп, Зиягә илчеләр багышларга. Икенчесе, Казан вилаятындагы барча урыс әсирләрен азат кыйлырга. Карашылардан берәү, динчеләрдән берәү урында кыбырсып куйды. Ирсай бәк белән Кылшариф иде ул. Угланнар ягында Шәмун тамак кырып алды. Бу игълан аларның бәгыренә агулы ук булып кадалды ахрысы. Эш карашы уклау йоткан кебек мәгърур утыра. Калган күпчелек баш иеп, сүзсез каткан. Булары Булат бәк белән Нургали бәк һәм Ходай кыл ни әйтсә, шуңа разый булырга күндерелгән иде инде. Мәсьәлә кабыргасы белән куелган. Хәзер фикер әйтеш кирәк. Андый кеше табылмаса, ризалык билгесенә тәсбих күтәрергә кала. Бәхәс, көрәш булмас кебек. Арка якта Шах Гали атлылары кылыч уйната. Алда, ян якларда бихисап урыс мылтыкчылары балык шулпасы пешерә. Шушы мөхиттә мөстәкыйль дәүләтнең иң олы идарәчеләре үз теләген әйтә аламы? Карашыларның Ирсай бәктән калганнары өчесе дә тәсбих күтәрде. Угланнардан ике батыр селкенмәде. Хөсәйн белән Хәсән углан ни әйтер? Диде Булат бәк. Ике углан бердән әйтте. Шах Гали хан булсын да ди. Әмма без әсирләрне азат кыйлуга каршы. Муллалар ягыннан Кылшариф тәсбихын күтәрмәде. Ул әйтте. Мәсьәләнең икенчесе Корылтайга куелмаска тиеш иде. Куелса да, бу бик зур хата. Тагын бер мөһим шарт бар. Шах Гали хан булса, тышкы калага да, эчке калага да урыс гаскәрен кертмәскә ант эчсен. Корылтайга жан инде, кешеләр бәхәсләшә башлады. Нургали бәк атасына ачулы бакты. Янәсе, нигә юл куясың? Нинди шарт? Дип кычкырды Нургали бәк, атасы сүз бирмәсә дә. Алар шарт куя, без түгел. Әнә кара, без утрауда, чыкмас бөҗрада, камалышта. Каян белгән алар? Диде Ирсай бәк. Ике ил арасында урыш барганда Корылтай яшерен җыйналырга тиеш. Кем дошманга хәбәр салган? Эшнең кызуга таба китәчәген шамалап, Булат бәк әйтте. Шарт куелган инде. Мәскәү гаскәренең калага керү-кермәү мәсьәләсен илчеләр хәл итәр. Куелган ике мәсьәләнең беренчесе Корылтай тарафыннан һич каршылыксыз расланды. Икенчесе күпчелек илә уңай хәл кылынды. Хижрәтдин соңра 959 тарихында әүвәл Җомада аеның 30-нчы көнендә 1551 елның 26 августында Зия шәһәренең калгайы Шах Гали хан булды. Казанга керде. Шах Галине саклап, ярым тантана, ярым курку илә Мәскәү боярлары Юрий Полицкий, Иван Хабаров, Иван Выртковлар, алар белән 300 урыс казагы, 200 мылтыкчы вә бик күп Касыйм татарлары, ягъни Шах Галинең атлы гаскәре дә 3000 санында эчке калага узды. Шах Галине шул көнне үк ашык-пошык рәвештә хан күтәрделәр. Йолалар бозылып, гадәтләр үзгәреп, хан күтәрү тантанасы, әйдә, ярый инде, булмаган ише түгел, булдымы, булды, дип кенәшләнде. Борынгыча озаклап, җигенә кертеп хан күтәрү бәйрәме урыслар өчен
Hiç тә кирәк нәрсә булмаганлыктан, хәтта мәчеткә кереп, хөтбә укуда үткәрелмәде. Беренче, икенче тапкыр бу бәндәне хан күтәргәндә катнашкан бәкләр дә күп иде. Алар да бу эшне теләр-теләмәс кенә иңнәренә мәҗбүрият басканга гына башкарды кебек. Җитмәсә, моңарчы булмаган хәл. Хан күтәрү мәҗлесендә урыс баскынчы яугирләре хан сарайга кереп, кайсылары хан күтәргәнне карап, бәгъзеләре хан баскан келәм кырыннан тотып, һау-һулап, «Айда, Үҗәли!» дип кычкырып, эшкә кул тыктылар. Шуңа күрәдер ахрысы, хан күтәрү төштәге саташу кебек тиз башкарылды. Аның каравы, Шах Гали ханны Мәскәүгә бөек падиша вә улуг кенәз 4-нче Иван Васильевичка мәңге тугры кол булыр өчен телдән ант ишерү, ул антны күп дәнәдә язып, мөһер суктыру, имза куйдырту, ягъни ярлык белән ныгытуны тәфсилләп эшләделәр. Бу эштә боярлар, кенәзләр, воеводалар бик үҗәт булды. Ханнан соң диван бәкләреннән айрым-айрым ант алып, шартнамә яздырдылар. Шартлар каты иде. Бу сулыктан соң Казан селкенә дә алмаячак. Куллыкта калачак иде. Казан йорты бөтен керемнәрен Мәскәүгә бирер өчен ант итә. Бөтен урыс әсирләрен азат итә. Тау ягы вилаяты тулысы белән Мәскәү җире, Мәскәү милке саналачак. Казанның кайбер олылары тарафыннан яки Кара халкы ягыннан кечкенә кузгалыш яу була калса, Мәскәү гаскәре Казан иленә басып керергә хаклы санарга. Шушы көнне үк Казан эчендәге 2000 әсир урыс азат ителде. Бу олы бәкләрнең үз иләрендә хезмәттә торучы тоткыннар иде. Туй узгач, эш беткәч кенә Казан олылары бу сулыкның кара кыллык икәнен аңладылар. Чөнки тоткыннарны азат итү иң беренче алар кисәсенә китереп сукты. Бишәр, унар, йөзәр әсир тоткан бәкләр эшче кулсыз калды. Тау ягы Казанның иң бай, иң олы җире иде. Халкы күп, авыллар зур тыгыз урнашкан ил иде. Икмәге дисеңме, мал туары дисеңме, урманы агачы дисеңме, тәпән-тәпән балы, җыфар кондыз күлләре дисеңме, оста җәяши яугирләре дисеңме, бар да Мәскәүгә китеп торачак икән. Шартнамәгә күрә Арча, Жүкәтау улысларындагы 60 000 урыс тоткынны да азат итәсен уйлап, акыллы башлары йыгылып китә язды. Бу талау, бу бетү, бу халыкны югалту дип бәкләр, мирзалар кайнаша башлады. Татардан урыс кыллары китәчәк. Мәскәү бер генә татар әсирен азат итмәячәк иде. Шулай итеп, Шах Гали ханга каршы яңа фирка оешты. Кайчандыр Мәскәү кенәзләренең табанын ялаган, һәр воевод алдында бил сындырган, Булат бәк кулында хәнҗәр булып торган бәкләргә, мирзаларга аң кереп, Казанның мөстәкыйльлеген сакларга талпынып карарга булдылар. Бу фирканың башлап йөрүчесе Сөембикәне бәйләп Мәскәүгә озатып җибәргән бәк Бибарс иде. Аның янына куәтле шәхесләрдән инесе Жанбарс, Кадыш батыр, Карамыш угыланнар вә бәгъзеләр терәк булып басты. Хәтта Кылай бәк тә бу фиркага керде. Булат бәк Ширин, Нургали бәк белән Гәүһәршат каушап калды. Алар кая барырга белми иде. Шах Гали хан ягына күчсәләр, аларга Бибарс фиркасы үчле булачак. Бибарска усалар, Шах Гали хан белән аны саклаучы урыс воеводаларына дошман булачак. Ике юлда һәлакәткә илтәчәк. Я тегеләре, я булары көннәрнең берендә аларны акыртып суячак. Шул сәбәпле бу өчәү дәшмәү, читтән карап тору сәясәтенә күчеп, күбесенчә өйдә бикләнеп утыруны яхшы күрде. Шулай итеп, Казанда 3 төркем барлыкка килде. Башында Шах Гали хан һәм баскынчы гаскәр торган Мәскәү фиркасы. Башында Бибарс бәк торган, чынлыкта Курултайның куәтле бәкләре кергән, Казанны азат итәргә алынган көчле фирка. Башында Гәүһәршат бикә белән Булат бәк торган, хәзергә бер якка да катнашмаучы 3нче фирка. 3нче көн генә Курултайда Казанны баш аягы белән саткан бу бәкләр ни өчен соң кинәт кенә үзгәрде, кинәт кенә ватанпәрвәргә үрелде. Уятларына көч килдеме? Әллә халык, дин, дәүләт мәнфәгатьләреме аларның вөҗданын уятты? Ихтимал, андыйлар да бардыр.
Соң булса да сугышып калырга кирәк дип зиһене өлгергәннәр дә юк түгелдер. Үткән хаталары өчен аларын Аллаһ үзе ярлыкасын. Әмма өске бәкләрнең байтагы халыкны сарык санап, мәмләкәтне һәлакәт санап, динне тиен санап, үз файдасы өчен генә кыймылдый башлады. Мәскәү белән дус булып, бүләк санак алып яшәгәндә, алар Булатбәк белән Иван яклы булды. Ә менә Иван үзе биргән бүләкләрне генә түгел, хәләл малларында кайрып ала башлагач, бу хаиннәр сәясәтнең асылына төштеләр. Ил өчен түгел, дин өчен түгел, үз казналары өчен алар көрәшкә җыйналды. Без андый көрәшнең җиңелү белән тәмамланасы алдан ук билгеле иде. Шулай итеп, Казан тагын булгана, тагын кайный башлады. Бибарс фиркасындагылар көн сайын Шах Гали хан янына кирип, урыс баярлары югында гына пышылдап кына булса да туқый тордылар. Тау ягын бирмә, хан, диделәр. Бирмә тау ягын. Бишара Шах Гали хан ике ут арасында калды. Кайнар куык эченә килеп эләккән күбәләктәй бәргәләнде. Янында Мәскәү баярлары басып торса, ул Казан бәкләренә каршы сөйли. Баярлар юкта бәкләр кирсә, баш иеп, аларны тыңлап, аларның хаклы икәнен раслап утыра. Ханның сиртмә койрык селкенчәктәй гел аумакай булуын сизеп, бәкләр катырак сөйли башлады. Тау ягын бирмә, хан. Тау ягын кайтармасаң, без күмәч ашыйсы урында борчак ашаячакбыз. Тау ягы китсә, Жыфар, Кындыз урманнары китә. Базарларда Казанның Жыфар Кындызы алдан йөри. Жыфар Кындыз алтын көмеш, тимер китерә. Хан, үз казнаңа алтын кайдан килер, ә? Бик яхшы аңлыйла ул шулай икәнен, бик яхшы аңлый. Казанда эшләнгән малның Казанда калырга тиешлеген дә белә ул. Мәскәү кыса бит, Мәскәү кыса. Элек якадан гына кыса иде Мәскәү. Хәзер бугазны буып сорый. Таләп итә, таләп итми, талап ала. Шах Гали хан сорап та, үтенеп тә, ялварып та, жылап та карады бит инде. Юк. Мәскәү ул жылак татарларның күз яшенә шанмый. Мәскәү татарларны кызганмый һәм кызганмаячак та. Бәкләр дә кыса, теңкәгә тиеп колакка бавырга киреп утырдылар. Тау ягын бирмә, хан, дип үзмиләр дә куймыйлар да. Курултайда ярлык язганда, шартнамәгә кул куеп, ант ишкәндә ни карадыгыз соң? Туй узгач, думбыра дөмбергә, йорт янгач, сүндерергә. Татар акылы төштән соң. Хәзер ник йөрисез? Курултайда мин түгел, сез саттыгыз бит Казанны, дип кычкырасы иде дә, юк шул. Шах Гали хан алай әйтә алмады. Бәкләр кысуына чыдый алмагач, ул тау ягын кайтаруны сорап, Иванга илче җибәрде. Әгәр Иван аңа риза булмаса, тау ягыннан алган киремнең һич югында 3тән 1 өлешен Казан файдасына күчерергә рөхсәт бирсәң иде дип язды. Илчесе киткәч, бәкләр тынычлангач, Шах Гали хан иркен сулаган иде дә, алай гына котылып булмый икән әле. Бәкләр таләбе белән ул 2нче көнне үк дивани мәҗлес җыярга мәҗбүр булды. Мәҗлестә әсир төшкән урыс баскынчыларын азат итмәскә дигән мәсьәлә куелып, бәкләр янә Шах Гали ханны кысарга тотынды. Әсирләрне бирмә, хан. Мәскәүгә барып алган әсирләр түгел, үз аяклары белән илебезгә кергән баскынчылар. Аларның тәне дә, жаны да безнеке. Әсирләр бездә калырга тиеш, диделәр. Арша даругасы, Жүкәтау олысы, Болгар йортындагы Алабуга даругасы, тәтештә тоткыннар 60 мең шамасыдыр. Шын санын Иванга әйтмә. Күз буяу өчен 1-2 меңен азат кыйлырбыз. Калганнарына кагылма, хан, дип тәстәделәр. Шах Гали хан тиргә батып пешеп бетте. Аның катгыян җавабы әзер түгел иде. Шул сәбәпле ул авыз эченнән нидер мыгырдап алганнан соң әйтә куйды. Бик бирмәс идем, олылар, бирмәс идем. Тау ягында әсирләрне дә бирмәс идем. Мәскәү кыса бит, кыса. Кысыласын килгәч, Мәскәү кыса инде, диде Бибарсбәк. Күп кысылдык бит инде соңгы елларда. Кадыш батыр кычкырды. Әсирләрне биреп бетерсәк, Мәскәүгә түләсе ашлыкны кем үстерер, хан? Әсирләрне биреш юк, олылар. Авыз йомып утырмыйк.
Кылай бәк сүз алып, «Яз син бөек кенәз Иванга», диде. «Без әсирләрне азат кыйларбыз диген. Әгәренки син Мәскәүдәге вә башка шәһәрләрдәге тоткын татарларны кайтарсаң. Шундый шарт куй, хан. Башка баш алмашык дин». Хуш, дивани бәкләрнең кысуыннан соң Шах Гали хан әсирләрне өлешчә генә азат итәргә рөхсәт сорап, Иванга тагын илче юллады. Бөек князь вә бөтен Русияның улуг падишасы 4-нче Иван Васильевич Казаннан килгән бөтен әлеге илчеләрне зинданга ташлады да, Шах Гали ханга тызлап бурычлап хат язып, үзенең илчеләрен Казанга күндерде. Тау ягы вилаяты кеременнән татарларга сукыр тиендә бирмәячәкмен. Кол торган 100 000 христиан кешесен азат итмәсәң, мин бөтен куәтем илә өстегезгә йөреп, илегездән тузан көл ясаячакмын, дип әйттерде. Бу хатны алып укыгач, илче боярларның каты сүзләрен тыңлагач, Шах Гали хан гадәтенчә мыгырдана башлады. «Тузан көл ясарга оста икәнеңне беләбез», диде ул, үзе генә аңларда итеп. «Асу, кисү, баш чабу, зиндан, синең яшәү рәвешең». Бу хатны ханга Дмитрий Полицкий тапшырган иде. Шах Галинең сөйләгәнен ишетеп ул сорады. «Хан җанаплары ни әйтте?» диде. Шах Гали хан дерт итеп илчегә бакты да ашыгып, «Куркыныч!» диде. «Моннан соң бәкләр кузгалыр дим. Алар Нугайга, Кырымга яшерен илче җибәргәннәр. Аннан гаскәр килсә, һич шигем юк ки, Казан кузгалачак». Князь Полицкий як-ягына карангалап алды да, иелә төшеп хан колагына гына. «Син алдаш», дип пышылдады. «Иван өлешчә риза булган дин. Иң усал бәкләрнең барын да кунакка чакырт. Калганы безнең эш. Бибарс фиркасын таратсак, син дә кутыласың. Безгә дә тыныч булыр. Аннан соң гомерең буена бу тәхет синеке. Ул фирканы ничек таратасың? Фетнә башындагыларны багышлап? Ничек багышларсың? Кунакка чакырып. Тик торганда сый мәҗлесе, ни сәбәптән? Сизенерләр, килмәсләр», диде хан. «Сизенмәсләр», диде князь. «Туган көнең мешәл туена чакыр син аларны». Шах Гали хан гаҗәпсенеп князьгә бакты. «Мешәл туема ерак әле 2 ел», диде ул. «Синең кайчан туганыңны кем белә?» диде князь. «4-нче мешәлем дин, ягъни тумышыма 48 булды дин. Бу олуг бәйрәмгә кем килмәс, ә?» Бибарс фиркасының язмышын шушы сөйләшү хәл итте. Шах Гали хан үз йортына иң гайрәтле 100 бәкне чакырды. Атаклы адәмнәр, угланнар да килде. Бу мәҗлескә Кылшариф имам белән Мөхәммәдияр остаз да чакырылы иде. Кылшариф имам кунакка җыенып беткән иде. Мөхәммәдияр остазны үз бусагасында күреп сәерсенде. Мөхәммәдияр остаз аңа авыз ачарга ирек куймады. Кабынган сулышы илә әйтте. «Йөрмәң», диде. «Йөрмәң анда, суеш булачак». «Нинди суеш?» диде имам. «Шундый суеш», диде остаз. «Күрәмсез Зиядән 2 бүлемле гаскәр килеп 5 балтада, икенчесе хан болында шатыр кырды. Полицкий белән 300 мылтык хансарай янында тора. Янәсе, илчеләрне саклый. Нугайга киткән хат Шах Гали хан кулында. Иван тау ягын бирмәячәк. Әсирләрне азат итү өчен Мәскәү кара яу җыйный. Мешәл туе канлы туйга әйләнәчәк. Шах Гали ханга 46 тула. Аның мешәле җитмәгән әле. Ни өчен соң хан туган елын яшереп мәҗлес уздыра? Һич шик юк ки, бәкләрне суяр өчен. Хәйлә тап, һавырган бул, хат җибәр. Үзең арчага кач, мин аръякка чыгып, гаскәр туплап карыйм. Син арча даругасын күтәр. Юкса Казан тагы башсыз калачак. Өлгерсәк ярый». Мөхәммәдияр хушлашмыйча чыгып китте. «Әйтә алганнарга әйтеш кирәк», диде Кылшариф. «Ихтимал, күбесе инде Шах Гали хан өендәдер». Мәҗлескә Кадыш батыр иң алдан килде. Кәрәк-керешли, тамак кырып, сәлам биреп дуга кылгач, ул уенчак сүз әйтте. «Алдан килгән урын өчен, хан», диде. «4-нче мешәлең котлы булсын, Шәйх Әүлияр угылы Шах Гали хан. 8-нче мешәлеңдә, ягъни 96 яшеңдә кәеф сафа кырыр булсаң иде.
Миннән алтын дирбияле айгыр, киң танау булыр. Машалла, диде хан, кычагын җәеп. Бүген яңа йола башлыйм, Кадер Мөхәммәд Батыр. Элеккечә дәрәҗәгә багарак урын түгел, бүген кем алдан килә, шул иң түргә ултырыр. Жайлаш. Кадыш Батыр хан күрсәткән урынга түргә утырды. Бер-бер артлы бибарс бәк, кулай бәкләр килеп керде. Кадыш Батыр уйлап куйды. Бу бүксә хан безнекеләрне генә чакырганмысың? Юк икән, мәҗлес башланыр алдыннан гына Булат бәк Ширин, Нургали бәк, тагын берничә мирза, угылан килде. Алар Шаггали хан күрсәткән урынга ишеккә якынрак, арт тәрәзәгә арка белән урнаштылар. Кадыш Батыр һаман астыртын гына күзәтә, уйлый иде. Булар өйрө нигә соңга калганда, нигә алар түр урын өчен сатулашмыйлар? Әни өчен алдан килгәннәрнең түрдәгеләрнең барысына да кызыл сөлгеләр бирелде дә, ни өчен Булатныкыларга аппак тастымал өләштеләр? Кадыш Батыр бу фикерен алга сөреп, төбенә төшәргә өлгермәде, мәҗлескә фатиха бирелде. Ләкин Кадыш бәкнең шиге күңеленә тынгылык бирмәде. Шаггали ханның сул ягында Кадыш, уң ягында илче кенәз Полицкий урнашкан. Кенәз ханга иелә төшеп: «Кол Шәриф имам белән Мөхәммәдияр остазны чакырмадыңмыни?» дип пышылдады. «Чакырдым», диде хан. «Имам сырхау икән, язуы бар. Хаҗи остаз хәзер килеп җитәр. Хаҗи Мөхәммәдияр мәҗлескә сирәк йөри, картның бер аягы гүрдә». Ялган мишәл туе бик җанлы башланып китте. Полицкий кушуы белән кымызга хәмер кушып булгатылган иде. Кайберәүләр беренче касәдән үк кызып-кызып сөйләшә, көлешә башлады. Мәҗлестәшләр кымыздагы хәмер исен сизмәде, тәмен туймады, әмма кәефлеләр: «Ах, Шаггали хан, кымызыңла кымызың!» дип мактадылар. Рәхәт кичерделәр. Кадыш Батыр да тәнендә рәхәт кызышу тойды. Әмма рәхәтлек белән бер рәттән аның күңеленә кереп уялаган шик тагын калыкты. Кымызга нидер кушылган лабаса. Ул инде эшне аңлаган иде. Кунакка кылыч белән йөрмиләр, тагып килгәннәр кылычларын алгы йортта салып калдырдылар. Ул бу килеп чыкса, буларны турап кына яшәкләр. Тышка чыгып керү хәйләсе белән ул урыныннан калыкты. Ишек аша ишек, каравыл аша каравыл узып, ул ишек алдына чыкты. Тәрәтханәгә керде. Төнлектән тышка бакты. Батырның йөрәген курку биләп алды. Хана арты тулы мылтыкчылар иде. Ул тиз генә чыгып, тәһарәт өенә керде. Өйнең төнлегеннән күшәгә карады. Тагын бик күп баскын мылтыкчылары хан йорты капкасына, диварларга, тәрәзә асларына сыенганын күрде. Кадыш Батыр куырылып килде. Ул инде берни уйламыйча атылып кунакларның кылычлары эленгән өйгә керде. Үз кылычын вә тагын бер-ике кылыч алып, мәҗлес йортының ишеген ачты да җир ярып кычкырды: «Без камалышта! Без тузакта!» Тәрәзә янында утыручы Булат бәк, Нургали бәк тәрәзә аша чыгып качты. Ак сөлгелеләрнең кайберәүләре аш өенә, эшкәригә йөгерде. Алар кашуга ук аш өеннән эшкәридән ялангач кылыч тотып, Шаггали хан кешеләре атылып чыкты да табын янында утыручыларны турый башлады. Шаггали хан юкка чыкты. Полицкий да Кадыш Батыр кергәндә бүлмәдә юк иде. Кадыш кылычларны үзенекеләр ягына ыргытып, ике кулына ике кылыч тотып, берәүне дә янына җибәрмичә, ишектән керергә азапланучыларның башын чаба торды. Эшне аңлаганнар бил хәнҗәрләрен алып, кылычлыларга каршы орыша башлады. Идәндә, келәмдә аш, тәгам, җимеш, кымыз, кан аралаш измәгә үрелде. Кадыш өермә кебек бөтерелә. Бүлмәгә кергәннәрнең күбесе яраланып, байтагы үлеп беткәч, исән калган бәкләр кылыч бүлмәсенә ыргылдылар. Анда аларның чыккан беренә төбәп мылтыктан аталар. Өй эчен төтен каплады. Акырыш, сүгенү, ыңгырашу, шартлау авазлары эчендә берни аңлап булмый иде. Тәрәзәдән сикергәннәрне дә ядрә, кылыч каршы ала. Исән чыгып өлгергәннәр ишек алдында жан өчен сугыша, бәргәләнә, üzгәләнә. Кадыш Батыр күпләрне кырып аш йортына керде. Бавырчылар, кисмәкләр, казаннар арасына кереп посты. «Сез салдыгызмы кымызга аракы? Алыгыз әҗәтегезне!» дип
Кадыш батыр аш өен мәйет белән тутырды. Ашханәнең арт ишегеннән ул урамга атылды. Анда да кырыш бара иде. Кадышныклар бил хәнҗәре белән, дошманнар кылыч, мылтык тотып орыша. Кадышның аш йорты ишегеннән чыгуын көтмәгәннәр иде. Мылтыкчылар аңа аркасы белән торып, караңгылык эчендә качып баручы кунакларга мылтык ата. Кадыш арттан килеп, бер юлы ике баскынчының бөеренә ике кылыч тыкты. Аннан тагын шулай ук дошманнарны кырды. Шунда гына ул чайкалып китте. Аңын жуя барганын тойды. Табын өстендә ул каты җәрәхәт алган иде ахрысы. Аркасы буйлап кайнар кан акканын сизде. Кылычлары берәм-берәм шылтырап ташка төште. Кылыч тавышына мылтыкчылар борылды. Ике ядрә бер юлы аның күкрәгенә керде. Ул аңсыз килеш кылычлары өстенә ауды. Бу сугышта кунакка килгән 100 бәкнең 70-е үтерелгән иде. Кылшариф имам белән Мөхәммәдияр остаз хәбәр биргән гаскәрләр бу кырылыш беткәч кенә Казанга килеп җитте. Соң иде инде. Баскынчылар гаскәре үз эшләрен эшләп Зиягә киткән иде. Мәйетләрне җыеп, юып, җиназа намазы укылгач та, исән калган бәкләр хан янына килделәр. Ләкин хан аларны кабул итмәде. Алар бу канлы мәҗлисне оештыручы буларак Шах Гали хан белән Полицкийны фаш итеп, Мәскәүгә Иван исеменә илче юлладылар. Полицкий да шул төнне үк Мәскәүгә китте. Ул китеп, бераз вакыт узгач, Алексей Адашев илче булып Казанга килеп җитте. Ул Иванның фәрманы илә Шах Гали ханны тәхеттән төшереп, Мәскәүгә озатырга тиеш иде. Шах Гали хан үзе үк аңа: "Казан миңа үчле. Алар Казан тирәли гаскәр туплый. Нугайдан хан сорый. Мине үтерәчәкләр. Мин Зиягә китәм", диде. Шулай карар кылынды. Шах Гали хан яшертен генә Казаннан китәргә тиеш булды. Чөнки Кылшариф имам Мөхәммәдияр остаз туплаган ике гаскәр Казан капкаларын сакта тота иде. Адашевка ярарга тырышып, Шах Гали хан Казанның бөтен дарысын арбаларга төятте. Арбалар җитмәгәч, баздагы дары мичкәләренә су сибәргә әмер бирде. Казан тупларына йөзләп мылтыгын кырырга бер бөртек дарысы калмады. Адашев киңәше белән Шах Гали хан кунакка чакырылып та исән калган 30 бәкне, алардан тыш тагын 50 мирзаны ерак Кабан күленә сунарга, Сөембах бакчасында истирахат кылырга чакырды. Бер катлы бишара бәкләр аз да түгел, күп тә түгел 84 жан ханга ярып Казаннан чыктылар. Каладан ераккарак китүгә куакларга пускан урыс гаскәре чыгып, Казан улыларын бугаулап, Зиягә алып китте. Зиягә җиткәч, һәр бәкне, һәр мирзаны нык саклы зинданнарга ябып куйдылар. Бишара тоткыннар Шах Галигә ялварып карады. "Без һәр вакыт синең якта булдык. Гелән-гелән Мәскәүгә йөреп, Иванга ярдәм иттек. Бөек кенәз Иван безне улы бүләкләр биреп узата иде. Бу ни кылмышың, Шах Гали хан?" диделәр. Ләкин Шах Гали аларның сүзен тыңламады. Очрашып сөйләшергә дә теләмәде. Тыңлап очрашып ни файда? Бу аның ихтыяры түгел. Явыз Иванның илчесе Адашев аша кылынган эш иде. Ә Иван өчен Казан тәхете әтрафында бәкләр, мирзаларның аз булуы хәерлерәк. Дусмы алар, дошманмы, булмаулары яхшырак. Явыз Иван хансыз калган Казанга кылгай итеп, ягъни шәһәр башлыгы сыйфатында князь Семен Микулинскийны билгеләде. Үзеннән алда Микулинскийның шәхси әйберләрен, сандыкларын, коралларын, бөтен байлыгын Казанга китерделәр. Бу кәрванның башында чапкын, борнаш бәкләр, урыс ягыннан мылтыкчылар воеводасы Иван Черемисинов тора иде. Булар Казанның исән калган улыларын җыйнап, Микулинскийның хан урынын алып, Казан калгае булып утырачагын игълан иттеләр. Соңрак тоткын бәкләр арасында булган Ходайкыл угълан рәхбәрлегендәге илчелек Казанга кайтты. Алар белән бергә урысның 4 бояры, 70 казак та Казанга килде. Казанның калдык пустыгылылары белән Булат бәк ширин Микулинскийны калга итеп куярга ризалык бирделәр. Семен Микулинский озак көттермичә юлга чыкты. Аны каршы алырга Шамса бәк, Җанкилде бәкләр җитәкләвендәге бер өер агалар йөрде. Сөйләшенү буенча Микулинский гаскәренә Казан капкаларын Шамса бәк ачып куярга тиеш иде. Нәкъ шушы чакта Зия төрмәсенең сакчыларына кыйммәтле хәнҗәрләрен, алтын-көмеш нәрсәләрен биреп, Ислам бәк, Кәбәк би
Галикәй мирзалар кашып, яшертен генә Казанга кайттылар. Алар Алабуга капкасыннан шәһәргә узды. Һәр капкага ышанычлы кешеләр җибәреп, халыкны кисәттеләр. Капкаларны бикләргә, Микулинскийны Казанга кертмәскә, шәһәрне сакларга дигән әмерне җайдаклар, урамнар, күчәләр буйлап кычкырып йөрде. Алданмагыз, каладашлар, диделәр. Баскынчы гаскәр калага керсә, бер генә мөселман да исән калмаячак. Хәтта Иванга дус булганнар да суйлашак, асылашак. Менә безгә багыгыз. Гомер буе Мәскәүгә хезмәт иттек. Шаһ Галине хан итүдә башлап йөрдек. Безне дә алар кыл итмәк булды. Анда Зия каласында 70ләп улыларыбыз үлем көтә. Кем корал тота ала, ясаныгыз, яракларыгызны тагыгыз. Йоклаганда да киенгән килеш ятыгыз. Яу сугыш игълан итәбез. Халыкка шул өндәү җитә калды. Бөтен күчәләр, урамнар, манара диварлар коралланган кешеләр белән тулды. Булардан куркып, төнлә Ходайкыл угылан, Бурнаш бәкләр кашып чыктылар да Микулинский янына чаптылар. Казанда чуалыш, бөтен бәкләр корал алды. Халык кузгалганчы тиз һөҗүм итеп, Казанга керегез. Без капкаларны ачарбыз, диделәр. Микулинский әйтте. Капканы үзләре ачсыннар. Аларга бер ни дә булмас. Юк, диде Ходайкыл угылан. Алар суештан курка. Алар хәзер безне дә, Булат бәкне дә тыңламый. Алар каты ярсыган, капка ачу түгел, алар сезгә һөҗүм әзерли. Шапкын бу эштә башлап йөри. Шыннан да, Шапкын бәк Казан эчендәге 180 урыс мылтыкчысын үтертеп, диваны мәҗлес җыйды. Шаһ Гали хан өендә суелган 70 бәк һәм дә Зия зинданындагы 80 бәктән соң исән калганнар алдында Шапкын үз сүзен әйтте. Ике мәсьәлә, диде. Тау ягын кайтару өчен гаскәр тупларга кирәк. Казаныбызга яңа хан кирәк. Мин Касым хан угылы Ядигәр бәкне сорарга дим. Бу мәҗлестә Булат бәк белән Нургали бәкләр юк иде. Имеш, Булат бәк сырхау икән дә, Нургали бәк арша ягына Җифар сунарына киткән ди. Мәҗлестәшләр бер юлы тәсбихларын өскә күтәрде. Хуплыйбыз, диделәр. Шулай булсын, машалла. Шул көндә үк Ядигәрне хан итеп сорарга илчеләр китте. Казандагы бу хәтәр хәлләрдән Явыз Иван бик тәфсилле хәбәрдар иде. Соңгы кузгалыш аның җенен чыгарган иде. Казан мәмләкәте инде бетте. Ул Русиянең бер өлешенә әверелде дигәндә генә Казан янә кайный башлады. Димәк, я Казан астындагы утны бөтенләй сүндерергә кирәк, я астына катырак ягып, Казанны шартлатырга кирәк. Икенчесе ышанычлырак булыр төсле. Иван шушы хакта митрополит Макарий белән күзгә-күз сөйләшергә булды. Митрополитның киңәше Иванга бик тә кирәк иде. Ул исә: "Христианнарны татарлар кулыннан коткарырга бару савап кына. Бар, йөр, кыр", диде. Шулай итеп, Явыз Иван 150 меңлек гаскәр тәртип кылып, уң кул якка, сул кул якка, алга, арка якларга иң батыр боярларны куеп, 150 туп, бихисап күп дары, мылтыкларны көймәләргә төяп, бөек бер кара яу сәфәренә чыкты. Ләкин ерак китмәстән Иванга шөбһәле хәбәр китерделәр. Кырым ханы Дәүләт Гәрәй Ширу белән Мәскәү өстенә яу чыккан. Имеш, Дәүләт Гәрәй хан үзе яу башында икән. Шушы хәбәр Казанга барасы яуны туктатты. Иван Дәүләт Гәрәй ханны тоткарлау өчен Тула каласына куәтле гаскәр күндерде. Бу вакытта Тула шәһәрен татарлар бәреп алган иде инде. Мәскәүдән хәтәр коралланган гаскәр якынлашканын ишеткәч, Дәүләт Гәрәй хан Туладан китә, артка чигә. Ашыуданмы, булдыксызлыктанмы, ул Тула шәһәренең тирә-як авылларына мал җыярга таралган татар гаскәрләренә хәбәр бирмичә, шәһәрдән чыгып кача. Мәскәү гаскәре Тула каласына кергәч, авылларга киткән татарлар мал тиеп, гамсез генә Тулага кайтып керә вә кергәне бере шабыла тора. Исәннәре әсир төшә. Бу кырылыштан берничә татар гына качып кытыла. Шулар Дәүләт Гәрәй ханны куып җитеп, "Кышаман күп урыс явы басты", дип Тулада ниләр булганны сөйләп, ханны бик каты куркыталар. Дәүләт Гәрәй хан чигенер өчен фарман бирергә дә онытып, иң беренче үзе атка атланып кача. Аның якыннары хәтта шатырларын да җыеп алырга өлгерми. Бөтенесен ташлап ат менәләр.
Хан артыннан йөрәгенә курку төшкән гаскәр шаба. Юлда ялан кыр уртасында арбалар, Тула каласында алынган маллар, яу яраклары, туплар, дөяләр, туп тартучы атлар, авыр җәрәхәтле меңләгән яугирләр ятып кала. Шул рәвештә Кырым ханы Дәүләт Гәрәй һич сугышмаенча хур булып, җиңелеп, талаган байлыгын гына түгел, үз малларында, үз кирәк-яракларында дошманга калдырып, бакча сарайга кайтып егыла. Бу вакыйга хәрби яугирләр тарихында булдыксызлыкның иң әше вә иң көлке үрнәге булып калачак иде. Явыз Иван өчен бу гаҗәеп бер көтелмәгән куаныч бәйрәм булды. Ул яңа дәрт вә гайрәт илә гаскәрен кузгатып, Казан өстенә китте. Яу урыннан купканда гына Иванның Хаҗи Тархандагы илчеләре Семен Тутаев белән Сөендек Мышаев кайтып төште. Алар алып кайткан хәбәр Иван өчен куанычлы түгел иде. Нугай әмире Юсуфбәк Хаҗи Тархан шаһзадәсе Касим хан угылы Ядигәрне Казанга хан сыйфатында юлларга җыена дигән яңалык Иванны хафага салды. Казанга илтә торган бөтен юлларны, сукмакларны, су кишүләрен, урман юлларын көчле каравыл гаскәрләре белән томалап, Ядигәр килердәй юлларга кишүләргә аеруча хәтәр сак куярга боерып, Явыз Иван алга шапкыннар гаскәр җибәрде. Ядигәрне тиреләй тоткан гаскәрдәге һәр кешегә 100 алтын, үтергәнгә 500 көмеш, шуның өстенә казна хисабыннан йорт салдырам, диде Иван алга китүчеләргә. Ул заманда Казан йортында хәлләр булайрак тора иде. Казан бәкләре азат иткән урыс әсирләре дә, Шах Галине хан итәргә килгән яу гаскәре дә Зөя каласында булып, эшсезлектән нишләргә белмичә, бал ишеп, хәмер чөмереп, махсус китертелгән хатыннар белән типтереп яши торгач, тәмам бәйдән ышкындылар, шыгырдан чыктылар. Шах Галинең үз хәлләре хәл. Ул урысның бу кылмышларына катнашмый. Катнашса да, аны һичкем тыңламас, санга сукмас иде. Ашый торгач, эчә торгач, типтерә торгач, Зөя каласында җыярга ризык, эчәргә хәмер бетеп, кулдан кулга, ятактан ятакка йөрүче хатыннардан яман шир таралып, калгада мәхшәр башланды. Шуңарга тагын эш китү, бизгәк хасталыгы да чыгып, сугышчылар, әсирлектән азат булганнар, вак сатучылар күпләп кырыла торды. Воеводалар, кенәзләр бу типтерүләрне туктатасы урында үзләре типтерү башында йөрделәр. Баскын гаскәр әшәке юлбасар, йортбасар өйренә әверелеп, төркемләп каладан чыгып, тирә-як татар ширмеш авылларыннан ризык юнәтү талау эшенә кереште. Зөя тирәсендәге урманнарда пускын булып ятучы татарлар, ширмешләр, урыс казакларын кыра торды. Аштан үлмәс өчен Зөядәгеләр Нократ кишүендә торучы вә Мәскәүгә хезмәт итүче татар бәге Суйырга тарафыннан азык эчемлек алырга сәфәр китте. Суйырга 40 казагы белән шәхсән үзе олау икмәк, кисмәк әче бал төяп, хәүфле юлга чыкты. Татарларның пускынына туры килеп, бу гаскәр кырылып бетте. Суйырга үзе тере килеш бөтен малы белән әсир алынды. Казанга кайтарып аңа хөкем чыгардылар. Суйырга атлы бу бәндәнең Казан йортына тигән зыяны кайбер урыс түрәләренекенә караганда да күп. Кыршак угылан гаскәрен суюда катнашкан. Аны 40 батыры илә Мәскәүгә озаткан бу суйырга хаинне асарга диделәр. Һәм шулай иттеләр дә. Шушкага шушка үлеме булыр дип баганасына язып тәлделәр. Кылшариф имам белән Мөхәммәдияр остаз гаскәренә тирә-яктагы авыллар, даругалардан өстәмә унарлы, йөзәрле тупламнар килде. Халык яңа ханны Ядигәр Мөхәммәдне түземсезлек белән көтә иде. Көч бар, карышу рухы янә уянды. Бары тик бу куәтне, бу рухны әйдәр өчен рәхбәр кирәк. Хан кирәк. Явыз Иван.
Үзен белә башлаганнан бирле, бигрәк тә тәхеткә утыргач, Иван татарлар турында ниләр генә ишетмәде дә, ни генә уйламады. Кемдер татарларның байлыгы, татарларның батырлыгы турында сөйли. Мондыйлары татар хакында сокланып, яратып сөеп искә ала. Олылар үзара сөйләшкәндә дә Иван гел колак сала. Татарлар турында бер мөгъҗизалы сүз чыкмасмы дип өметләнә иде. Сабый чакта әнисе дә татарларның җиңелмәс батыр, серле халык икәнен инанып сөйли торган иде. Татарларны якыннан белгән сәүдәгәр вә илчеләрнең гаҗәеп маҗараларын Иван сихерләнеп тыңлый. Кат-кат сөйләтергә ярата иде. Алар яши торган илләр аның өчен әкият, хыял вә мөгъҗизалар дөньясыдыр кеби тоела. Татарлар алтын тәхеттә утыра. Алар алтын савыттан гына ашый. Аларның өстендә дә алтын укалы шапаннар гына, ди. Татарлар имеш, шабатаның ни икәнен дә белми. Бөтен татар кешесе бизәкле читек кенә кия икән. Хәтта кыллары да бай киенә, дип сөйлиләр иде. Бер вакыт ул әнисеннән гаҗәеп бер хикаят ишетте. Имеш, Иванның анасы Елена Глинская борынгы бабасы ягыннан татар икән. Шулай итеп, Иван Васильевичның тамырларында да азмы-күпме татар каны ага булып чыга. Тарих 783-тә Мәймүн елында, 1380 елда. Кулык орышында татар гаскәрләренең башлыгы Бәкләри бәк Мамай Кырымда үтерелгәннән соң, Мамайның угылы Мәскәүгә хезмәткә күчкән икән. Ул христиан динен кабул иткән. Елена Глинскаяның, ягъни бөек князь Иван нәселенең бер тармагы шуннан килә, ди. Бу хикаядән соң Иванның татарларга булган мәхәббәте тагын да арта төште. Татарлар турында күп тапкырлар ишеткән, күңелдән белгән хикаятләрне тыңлау да, яңаларын ишетүдә Иван өчен рәхәтият дөньясында йөзү белән бер иде. Тора-бара Иван татарча да өйрәнергә тотынды. Иванның хәтерендә тагын бер вакыйга уелып калган. Аңа 5-6 яшь чамасы булгандыр. Баярлар уйлап киңәшәләр иде дә, бөек князь Иван исеменнән соңгы сүзне анасы Елена Глинскаядан әйттерә торалар иде. Иванга кызык. Ул игътибар белән тик тыңлап утыра бирә. Бер көнне баярлар әйтте. Казанда Жан Гали ханны үтергәннәр, диделәр. Бушаган тәхеткә Мәскәү өчен кулай тыңлаучан хан кирәк, диделәр. Баярлар сөйләште киңәштеләр дә, бу урынга иң кулай кеше Шах Гали булыр, диделәр. Әмма Шах Гали ул чакта Белоозеро зинданында ята иде. Иванның атасы, бөек князь Василий, Шах Галине гаиләсе, бөтен бәкләре, мирзалары белән төрмәгә ябып бетереп, үзе үлеп киткән иде. Имеш, Шах Гали Мәскәүгә һөҗүм итмәкче булган икән. Чынлыкта исә бу эш сылтау гына булып, төп сәбәбе киләчәктә шулай булмагай дип шүрләгәннән генә икән. Василийның хөкеме бик каты, үтә рәхимсез булды. Шах Галине хатыны Фатыйма Султан белән Белоозеро зинданына ябып, кыйнап, аш тотып, бик каты җәберләделәр. 85 улы бәкне хөкем чыгарылган көнне үк астылар. Псков каласындагы төрмәгә ябылган 73 улы бәк, 120 хатын һәм яшь балаларны бер тәүлек эчендә җәзалап үтерделәр. Василий аларның мәйетләрен күмәргә дә рөхсәт бирмәде. Жансыз гәүдәләрне төрмәдән алып чыгып, кырга, шүплеккә, этләргә, күселәргә ыргыттылар. Псков зинданында 8 мирза аштан үлде. Хәсән атлы мәшһүр бәкнең, Шах Галинең Мәскәү яклы иң якын киңәшчесенең үзен үтергәч, хатынын, балаларын ирексезләп шукындырдылар. Тол калган бикәләрнең, сабый кызларның да барчасын шукындырып, Василий яшь боярларга хатынлыкка өләшеп чыкты. Новгородта да бик күп бәкләрне астылар, тол калган 46 хатынны, 38 тутайны, Аришыктагы 12 тол, Карилдагы 30 яшь кызны көчләп шукындырганнан соң, шулай ук бояр балаларына хатынлыкка бирделәр. Менә шушы хәлләрдән соң 2-3 якыны хатыны белән исән калган Шах Гали 3 ел төрмәдә чиреп, үлем көтеп ята иде. Менә хәзер аның кирәге чыгып, боярлар аны азат итәргә дип сөйләштеләр. Елена князьбикә улына әйтте. И бөек князь Иван Васильевич,
Белоозердагы зинданда синең хөкемеңне көтеп, тилмереп ятучы татар ханы Шигалейне азат итеп, үз хозурыңа алып кайтырга фәрманың багышла, диде. Татар ханы дигәч тә Иван дирт итеп куйды. Матур әкиятләрдәге ханнар, шаһзадәләр, солтаннар аның хыялында кул җитмәс биеклектә, акыл үрле алмаслык югарылыкта яши иде. Ул баярлар бәхәсеннән арып, урамга, кәнүшнигә, ат караучы татар дусты Абяшев дәдә янына чыгып качарга хыялланып утыра иде. Татар ханының төрмәдә утыруы бер гаҗәпсендерсә, аны азат итү, аның ихтыярыннан торганын ишетү икенчеләй аптырашта калдырды. Ул турайды да: "Шигалей хан?" диде. "Әйе, князь, Шигалей хан", диде ана. Иван урынында кымырҗып куйды. Һәм чын-чынлап бөек князь икәнен ул шунда аңлады кебек. Бик кәттә кыяфәткә кереп, җитди рәвештә әйтте. Әйтмәде, боерды. "Татар ханы Шигалей хозурымда булсын", диде. Аннан соң: "Шигалей ханга һәр төрле хөрмәт вә олылау булсын", дип тә өстәде. Иван хәтерли, Шах Галине Белоозер зинданыннан тантаналы төстә коткару өчен баярлар Никита Туранинны җибәргәннәр иде. Князь Шах Галинең кайтуын ашкынып көтте. Аның тере татар ханын үз күзләре белән күрәсе килә иде. Хәзер аның каршысына кайчандыр Касыймда, Казанда хан булып торган, тагын хан булачак татар килеп басар. Хан дигән сүз үзе генә дә дөнья бәһәсе турала баса. Князь түгел бит инде, хан. Шыңгыз хан, Бату хан, Туктамыш хан, Улуг Мөхәммәд хан. Менә хәзер ишек ачылыр да, мәһәбәт Шах Гали хан килеп керер. Килеп керер дә бөек князь Иван Васильевичка сәлам бирер. Шыннан да ишек ачылды. Никита Туранин күренде. "Бөек князь Иван Васильевич, буйрыгың үтәлде", диде Никита. "Шигалей хан әмереңне көтә." "Кертегез", диде Иван. Ишек яктылыгында бер шәүлә күренде. "Каршыңда Шигалей хан", диде бояр Туранин. Әлеге шәүлә бусагадан атлап түгел, тәгәрәп килеп керде шикелле. Артыннан ишек ябылуга шәүлә идәнгә егылды. Иван ишек ярыгыннан сирпелгән яктылыктан күзләре чагылуданмы, ни булганын ашык күрмәде. Каршында аунаучыны ул бираздан гына шәйләп алды. Бөек татар ханы дигәннәре таушалып беткән укалы җөббә шикмән кигән түгәрәк бер шүмәлә иде. Менә шул шүмәлә тәхеткә таба тәгәри башлады. Идән уртасына җиткәч, үрмәләп үк китте. Бираздан ул Иванның шапан итәген кармап, итәкләренә йөзе белән кагылып, хырылдап, мышнап сүз әйтте. "Ради Бога, Духа Святого, великий князь Иван Васильевич, за грехи, ярлыка кылыңны, Аллах хакына." Иван аңына килгән иде инде. Ул тырмаша-тырмаша ыңгырашучы бу затка җентекләбрәк бакты. Ханның аяклары, читекләре күренми дә, тезләнгәнлектән җөббә итәге каплаган. Куллары әллә ачлыктан, әллә күпшәклектән шишенке, кыска юан бармаклары калтырана иде. Иванга остан, түбәннән карышыклар бите кебек җыерчыклы, төксез, аксыл сары чырай, такыр баштагы беләүләнгән түбәтәй күренә. Күз кабаклары арасыннан кызарган күзләр өмет илә мескен карыйлар. "Зинһар, кыйнама, кабат сүзеңнән чыкмам", дип ялвара иде ул күзләр. Беренче карауга яшь Иван бу бәндәне кызганды бугай, ләкин икенче мизгелдә үк аның күңелендә җирәнү хисе уянды. Җирәнү нәфрәткә әверелде. Ихтимал Иван үз каршында мәһәбәт Йосыф торса да нәфрәтле булыр иде. Аягы астында ауны тәгәри ярлыкау теләнеп, баш уручы бу мәхлук зат белән сабый хыялындагы мәгърур ханнар арасында бернинди уртаклык юклыкны тойды ул бу мизгелдә. Их, шушы шишенке кабак чырайны ераккарак тибеп ушырырга иде. Янчергә иде бу күпшәк чырайны. Үз нәҗесен үзенә ашатырга иде.
Ихтимал, ул чакта Иван алай уйламагандыр да. Әмма үскәч улыгайгач, шул вакыйганы исенә төшергән саен, Иванның нәкъ шулай эшлисе, Шах Галине аяк астына салып изәсе килә башлый иде. Татар риваятләренең бал тәпәненә иң беренче нәҗис тамызучы Шах Гали булды. Яшь Иван ул чакта әйтәсе сүзен алдан ук әзерләп куйган иде. Артык тәкәллефсез генә татарчалап сүз башлады. Шах Гали ханга талык сәлам, диде. Митрополит Даниил ике нәрсәгә игътибар итте. Иван беренче тапкыр үз ирке белән фәрман әйтте. Аның тавышында хөкемдарлык рухы сизелеп куйды. Бөек князь беренче тапкыр үзе ничек теләсә шулай Шах Гали белән татарча сөйләшә башлады. Сакаллы олы боярлар әлбәттә моңа риза түгелләр иде. Әмма митрополит өчен бу бик шатлыклы хәл булды. Хикмәт урыс князенең татарча сөйләвендә түгел, анык үз баш фикерләүгә омтылуында иде. Димәк, сабый князь эчендә үз баш хаким утыра. Димәк, каты куллы боярларның азатлыгы тараячак. Талык сәлам, җылы сәлам диме? Әйтегез ханга, аягына бассын, диде бөек князь. Монысы да митрополит өчен сөенеч булды. Иван турыдан-туры ханга дәшми, боярларны эшкә җигә. Никита Туранин хан җилкәсенә урынып, бөек князь әмерен җиткезде. Юк, Такырбаш татар ханы аяк үрә торырга теләмәде. Бөек князь аяк астында әвәләнүе аңа рәхәтрәк иде. Сабый бала сулы тагарактан чыгарга теләмәгән кебек, Шах Гали дә үз рәхәтеннән аерылмаска булды. Боярларның күбесе бик тә канәгать иде. Горурланмаслыкмы ни? Аларның борынгы бабалары нәкъ менә бу мәхлук кебек алтын сарайга, Казанга барып, ханнар алдында унаган. Ә бүген ханнар урыс боярлар алдында шуыша. Икенче төрле боярлар атасы яки анасы ягыннан тамырларында татар каны акканнар, камыт аяклы, зур бүксәле, нечкә муенлы, кабак башлы Шах Галинең бу кыланмышын күрмәс өчен башларын иеп, имән сайгаклардагы ботак урыннарына текәлгәннәр. Өченче төр боярлар көлеп җибәрмәскә тырыша. Иван боярларга күз сирпеп алды. Шах Галинең әмергә буйсынмыйча һаман идәндә аунавына ачуы килепме, әллә боярларның мыскыллы елмаюын үзенә кабул итепме, Иван каты итеп кычкырып җибәрде. Торып бас! Шах Гали эшне аңлады. Кабалана сөртенә калкынды. Артын туңкайтып торырга азапланганда, аның түбәтәе төшеп китте. Кәпәшеңне ки, диде князь. Шах Гали түбәтәен такыр башына ябыштырды. Хәзер сүзеңә әйт, диде Иван. Куып чыгарганчы, яңадан зинданга илтеп тыкканчы, сүземне әйтеп калыйм дигәндәй, Шах Гали тиз-тиз сөйли башлады. Синең атаң, минем падишагым Василий Иванович, мине яшь көенчә тәрбиягә алып, үзенең баласын багышлаганы кеби, Казанга падишах итте. Мине олуг ярлыкашлары илә ярлыкаган иде. Үземнең начар хаклым, яман уем илә аның алдында гөнаһка төштем. Шуңа күрә синең атаң, минем падишагым, шушы начарлыкларым өчен ачуланып, мине каргады. Хәзерендә син минем падишагым. Атаңның миңа булган яхшылыкларын уйлап, миңа мәрхәмәт күрсәттең. Моны синең күңелеңә Алла салды. Юкса минем гөнаһыма күрә мондый ирек миңа тимәс иде. Ханның сүзе бик узынга киткәч, князь Карпов әйтте. Хан Шигалей, узган эшләреңне сөйләмә. Князь сине гафу итте. Моннан соң аңа рас хезмәт кылырга иҗтиһад ит, диде. Шах Галинең кирәкмәгәнгә озак аунавы, аяклангач та егылырга ниятләп, иелеп алуы һәм күп сөйләгәненә Иванның ачуы кабарган иде. Әмма Карповның ике арага килеп кысылуына җене чыгып, ул шартлар дәрәҗәгә җитте. Ләкин әзерләнгән бүләк бирү тантанасы барлыгын анасы Елена исенә төшергәч, ул тыйлыгып калды. Ике бояр, Потанин белән Карпов бер юлы тагын нидер әйтмәк булган иде, Иван аларның омтылышын кисеп. Шах Гали хан, диде. Бүген синең гөнаһларың хакында лаф кирәкмәс. Синең Мәскәү тарафына кыйлган яхшылыкларыңны истә тотайык. Ал, Шах Гали хан, сиңа каюлы тун бүләк булсын. Потанин белән Карпов икесе ике иңсәсеннән тотып, тунны Шах Гали өстенә салдылар. Иңеңдә туссын,
диде бөек кенәз. Амин, мең рәхмәт, диде хан. Кинәт кенә тезгә төшеп, Иванның шабуын үпте. Мин синең гомерлек кулың. Шул чак Иванның анасы кенәзбикә Елена Глинская ханга эндәште. Шагали падишах, олуг кенәз Василий Иваныч ачуланып сине каргаган иде. Ләкин угылымыз бөек кенәз Иван Васильевич вә боярлар сине багышлап үзебезнең ярлы кашыбызны күрсәттек. Йөзебезне күрергә ирек куйдык. Инде хәзерендә син борынгы эшләреңне оныт. Вәгъдәңне җиренә җиткер. Шагали янә егылып кенәзбикә Еленаның аягышына башын урды. Менә шул вакыйгадан соң бөек кенәз Иван Васильевич зиһенендә татарлар турындагы матур риваятләр җимерелә башлады. Шагали генә түгел, Казаннан йөргән илчеләр белән очрашкан чакларда да ул гелән чагыштыра, уйлый иде. Бу татар дигән халыкның борынгысы чынында шулай бөек тә булгандыр. Әмма Шагали ханнары, буынсыз илчеләре, кашкын казаклары күбәйгән сайын, бу татар, мөселман Казан дигән күңелне алгысыта торган сүзләрнең укасы кыйлып, алар аның миендә мәхлук сатлыклар иле сыйфатында гына яши башлады. Аның татарлар турындагы хикәятләр белән бу маугуларын олы боярлар бигенә бетерми иде. Хәтта алар бу хакта Иванның анасы Елена Глинскаяга берничә кат әйтеп тә карадылар. Янәсе, сабый кенәз Иван дөрес тәрбия алмый. Бу турыда бигрәк тә митрополит Даниил борчыла иде. Шуннан соң сабый Иван янында әкият сөйләүчеләр алмашына башлады. Алар Иванга татарлар хакында куркыныч канлы, хәтта әдәм ышанмаслык хикәятләр сөйли иде. Казанда, Бакчасарайда, Сарайчык калаларында тоткында булып кашып кайткан боярларны да Иванга еш җибәрәләр. Булар инде әсирлектә булганмы, булмаганмы, татарларның сыйыр тизәге яккан учакта урыс балаларын кыздырып ашаулары хакында да, татар ханнарының дөрес диндәге христиан каныннан эшләнгән аракы эчеп, урыс шәһәрләрен талап, яндырып йөргәннәре турында да тәмләп, тәфсилләп, үзем күрдемләп бәян итәләр иде. Шулай итеп, сабый Иван ике мөгъҗиза арасында калып, байтак кына ойный алмый йөрде. Мондый хәтәр куркыныч уйдырмаларны тыңлаганнан соң, ул йоклый алмый, тирләп пешеп ята иде. Йокыга китсә, сискәнеп саташып уяна да, таң атканчы күз йоммый, юрган астында калтыранып ята. Яктыргач кына арып, изрәп йокыга китә. Озак йоклап, ватылып уяна торган иде. Татарларга булган тартылу әкренләп кимеп, соңра нәфрәткә оятқы булып ятты. Татарлар серле, бай, гүзәл, батыр халыктан миһербанлы, урыс канын имүче, яшь балалар кыздырып тамак туйдыручы әшәке шакшы халыкка әверелде. Сабый Иван аптырый иде. Кайда соң, кая китте теге матур хикәятләр сөйләүче татар илчеләре, тәмле телле Мәскәү боярлары? Алар җир йоткандай юкка чыкты. Аларны кырыс хикәятчеләр, елмаймас монахлар алыштырды. Куркыныч мажаралар турында сөйләүчеләрне сабый Иван сөя башларга тиеш иде кебек. Аларга киң күңелле һәм аеруча миһербанлы, ягымлы булырга тиеш иде сыман. Әмма Иванның анасы кенәзбикә Еленаны бер нәрсә гаҗәпкә калдырды. Иван әкренләп елмаюны онытты. Кырыслана, холыксызлана башлады. Хәтәр мажаралар сөйләүчеләрне ул күп мәртәбәләр кыйнап куып чыгаргалады. Ни өчен сабый кенәз шулай борчыла, кырыслана бара? Дип Елена кенәзбикә бик күп уйлады һәм ниһаять эзләгән җавапны тапты кебек. Гүзәл әкиятне тартып алып, күз алдында нәҗескә салып таптадылар. Сабый шуңа көйсезләнә, шуңа үч итеп, ул соңгыларына нәфрәт шәшә түгелме? Иванның юк кына нәрсәгә дә холыксызлануы, хәтта янындагыларны һич сәбәпсез ни эләксә шуның белән кыйнаулары бик ишайгач, әкиятче хикәятчеләр Иван янына йөрмәс булды. Иван аз сүзле, елмаймас, төксе үсмер булып өлгерде. Илнең бөек кенәзе булса да, сабый Иван олы гәүдәле, көрәк сакаллы, калын тавышлы боярлардан шүрли, митрополит Даниил, епископлар, поплар янында шымып кала иде. Ширкәү кешеләреннән әллә нинди куәт бәреп тора кебек.
Алар янында торганда Иванга куркыныч, серле бер көч тәэсир итә башлый. Бу куркыныч серле көчнең үзенә тәэсирен Иван бигрәк тә ширкәүдә тоя. Поп сөйләгәндә дә, псалым укыганда да, хор җырлаганда да ул тетрәнә, курка һәм үзендә дә шундый бер куәтнең оеша башлаганын сизеп, эчтән генә куана да иде. Олпат баярлар, куәтле воеводалар, поплар яныннан киткәч, ул серле куәт арта, күкрәк читлеген кага башлый, тышка, иреккә чыгарга тели иде шикелле. Яшьтәшләре белән уйнаганда, Иван үзеннән көчлеләргә сокланып куркып карый. Үзе белән тиңнәр белән пәрмә-пәр сугыша. Үзеннән көчсезрәкләрне рәхәтләнеп тукмый. Йыкса, көндәшенең өстенә менеп атлана да, торгызмый интектерә. Шуннан ләззәт ала. Тигезләр белән сугышканда җиңелсә, үзгәләнә, шәшен йолкып җылый, үч алу турында гына уйлап йөри. Тиңдәшен җиңә алса, аңа ашау да, уку да кирәкми. Маңгаенда шеш булса да, җәрәхәтләнгән булса да, ул рәхәтлек кенә тоя иде. Җиңгән кешенең һәр ярасы сулкылдап ләззәт бирә икән. Шулай иткәндә Иванга рәхәт була. Әйтерсең лә ул күңеле түреннән татарлар турындагы матур әкиятләрне сытып чыгарганнарның үчен кайтара. Ниһаять, митрополит Даниил ата бөек кенә сабый Иванны дини китаплар укырга өйрәтә башлады. Даниилның тырышлыгы бушка китмәде, аның кечкенә шәкерте Иван үҗәтләнеп ширкәүгә йөри. Матур дастаннар бөтенләй онытылды. Хәзер христиан дине тарихындагы изге атакайларның күргән маҗаралары Иван күңеленең түренә менеп урнашты. Иванның ни уйлаганын, ни теләгәнен анасы кенәзбикә Елена Глинская да белмиде. Митрополит Даниил атакай гына яшьли ятим калып үскән, ни өчендер дөньяга ашулы бу үсмер кенәзнең эшендә ниндидер көч яралганын сизде. Яшьтәшләре белән уйнаганда да сабый Иван әллә ничек сәер, үзгә иде. Аның уйнавы сабый бер катлылыгыннан түгел, әнә шул эштәге билгесез бер кара гайрәттән килеп чыга кебек иде. Уеннардан соң укуга, укудан соң ширкәүгә йөри башлагач, митрополит Иванны диккать белән күзәтте. Аның уй юнәлешен, теләген аңларга тырыша иде. Иван эшендә митрополит эзләгән куәт бар. Бу куәтне үстерергә, аңа юнәлеш бирергә, алга, олы җиңүгә идәргә икенче бер кодрәт кирәк. Ул кодрәт Алла, Иисус Христос. Иисус митрополит Даниил акылы илә Иванга сөйләргә, аның зиһенен яуларга тиеш иде. Иван ширкәүдә гыйбадәт кылучылардан алдарак килеп, ялгызы алтарь янында кул кушырып дуга укый иде. Митрополит аның үҗәтләнеп шукынганын кара бәрхет шаршау тишегеннән карап, әнә шулар турында уйлады. Ниһаять, митрополит шуңа төшенде. Христиан динен тыныч юл белән генә тарату мөмкин түгел икән. Мөселманнарны христианлаштыру өчен иң башта аларны кылыч астына салырга кирәк икән. Аның өчен куәт кирәк. Ул куәтне әйдәү өчен рәхбәр кирәк. Ул рәхбәргә нык рух өрер өчен Мәсих кирәк. Барысы да бар шөкер. Мәсих митрополит үзе иде. Рәхбәр бөек кенәз Иван Васильевич. Туплар мылтык, халык бар. Бер генә нәрсә кала. Яу шабу. Яу шабарга да мөселман халыкларын кылыч астына салырга. Шукынганы исән кала, шукынырга теләмәгәне мөселман килеш шәһид китә. Мөселман халыкларының кайсысы Мәскәүгә якын яши? Татарлар. Кырым, Кавказ, Хаҗи Тарханны яулау өчен иң беренче Казанны сытарга кирәк. Аны кем сытар? Казанны бөек кенәз 4-нче Иван сытар. Ул арада гыйбадәт кылырга халык җыйналып бетте. Ул көнгә литургия гыйбадәт айруша куәтле, шәп чыкты. Митрополитның эчке гайрәте, мәсләге дуга псалмнарга өстәлеп, халыкка, бигрәк тә Иванга бик каты тәэсир итте. Иван җылый иде. Гыйбадәт кылучылар таралгач та Иван урыныннан кузгалмады. Янында Даниил атакай басып торганны күргәч тә селкенмәде. Күз яшен сөртмәде ул. Бу Мәсих мәсләк чакырган ләззәтле күз яшьләре иде. Иван белән бу турыда сөйләшергә иртәрәк иде әле. Атакай сабыр итәргә булды. Хәзер ул кенәзне айруша диккать белән күзли башлады. Иван аның улы, ул гына да түгел, өмете, юк, өметтән дә зуррак иде Иван митрополит өчен.
Менә кем ул урыс халкына бөеклек яклаучы Мәсих? Ул Алласызлар вә мөселманнардан җир йөзен тазартырга туган кеше. Иван туган елны тикмәгә генә җир тетрәмәгән икән. Иван туган елны тикмәгә генә койрыклы йолдыз күренмәгән икән. Буларның барысы да Иисус Христос туганда калыккан һәм бәндәләрне сабый Иисус янына юл күрсәтеп озата барган серле йолдыздай Алланың хәбәре булган. Митрополит һәммәсендә тәфсилләп хисап итте. Иван туган елны ислам вә башка диндәге халыкларның химаячесе бөек падишаһ Мөхәммәд Шәйх Зәхретдин углы Бабур Султан үлгән. Бәс бу ислам халыкларының урта баганасы какшаган дигән сүздер. Бабур үлгән, Иван туган. Иван христианнарга урта багана. Җир тетрәү вә койрыклы йолдызны һәм Бабур үлеме белән Иванның тууын бергә бәйләп бакканда, гаҗәеп куанычлы нәтиҗәгә тап буласың. Христианнарга, урысларга юл каплап торучы Казан илен Иван җимерергә тиеш. Ләкин Иванның бу максатка тугры барышын тәрбия кылырга, моны бүтәннәргә, анасы Елена князбикәгә дә, Иванның үзенә дә сиздермәскә кирәк. Аның өчен Иван калбендәге теге дәһшәтле ояткыны үстерергә, әледән-әле котыртып торырга кирәк. Митрополит Даниил Иванның бөтен яшерен җепләрен, кайсы сеңерне кай якка тартасын бик яхшы белә иде. Үзен белә башлаганнан бирле Иван гайбәт арасында үсте. Шыш-пыш, имеш-мимешләрне, гайбәт таратучыларның эшкә кытыклану белән фәлән ил патшасының хатыны ни кылганын да, төгән ил ханбикәсенең нишләгәнен тыңлау Иван өчен матур куркыныч әкиятләрдән дә кызыграк була торган иде. Әнә, Нугайның улы ханы Юсуф кызы мәшһүрә Суентай шома ияк Еналейга кияүгә чыккан. Еналейның абзасы Шигалей дә кысыр иде бит. Бусы да ир затына охшамаган. Еналейны үтергәннәр ди, Суенбикә тол калган. Әйттем бит, Еналей кысыр дип. 2 ел тордылар, Суенбикә бала тапмады. Суенбикәне Сафа Кирей катынга алган. Сафа Кирей белән 5 ел торды, Суенбикә һаман баласыз. Әйттем бит, Суенбикә кысыр. Сафа Кирей хан вона какой бык. Алгы хатыннарның 2 баранчук бар, 3 кыз бала. Бусын баяр князь хатыннары шулай сөйләде. Ә Мәскәү гайбәтләрен күбрәк яшь боярлар тарата иде. Аларның тызлы бурычлы сүзләре Иван колагына да килеп иреште. Иван үзе гайбәткә катнашмады, ул гомумән аз сүзле, күбесенчә тыңлап кына утырды. Кызык урында көлмәде, хәтәр урында ах-вах килмәде. Ул чагында аңа 10 яшьләр чамасы булгандыр. Кылыч уеннары уйнаганда, мылтыктан атарга өйрәнгәндә ул гел 2 дустын ияртеп йөри. Баяр князь балаларының башкалары ияртсәң бара, әйдә димәсәң, үзләре белеп кала иде. Алар шулай өйрәтелгәннәр. Чөнки Иван ул гади кеше баласы түгел, князьчик боярчык баласы гына да түгел. Иван үзе патша, үзе бөек князь. Аның күз карашы да фәрман. Аның беренче дусты Владимир Крынок атлы боярның баласы Евстигней. Икенчесе җография укытучысы Ипполит Задорнов малае Харлампи иде. Ни сәбәпле син бу 2 бояр баласын аеруча якын күрәсең, дип сорасалар, Иван мөгаен тәгаен генә әйтеп тә бирә алмас иде. Евстигней Крынокны ул тыныч холыклы булганы өчен янында тота. Ләкин алай дисәң, тыныч балалар аның тирәсендә күп. Иван аларның берсендә сугыш уеннарына алмый. Аларның тынычлыгы бөек князь алдында баш ию, куллык карусызлыгыннан гыйбарәт. Харлампи Задорновны ул киресенчә сүзчән булганы өчен үзе белән йөртә. Харлашы сөйлей, ниләре генә сөйләми ул Харлашы. Җирнең түгәрәк икәнен дә белгәннәр икән дә имеш, Испан дигән кояш батыш иленең бер баһадиры Каламбы хәтәр диңгез аша Һиндиягә юл ачкан икән. Шулар өстенә Харлампи Ипполитыч Задорнов Мәскәүнең абруйлы боярларының четрекле эшләрендә белә. Хәтта князь хатыннарының кыштырмыштырлары турында да туктаусыз сөйли ала. Иван аны һич бүлдермичә озаклап тыңлый. Бәлки шулай мәгълүматлы булган өчен, йөгрек теле өчен ул Харлашыны яныннан кумыйдыр да. Ләкин күп белүчеләр, оста сөйләүчеләр бояр балалары арасында байтак. Димәк ки, Евстигней белән Харлампиның Иванга гына ошый торган айрым яклары да бардыр күрәсең. Митрополит Даниил моны үзенчә юрады.
Баяр балалары Иванның ил патшасы икәнен бер генә мизгелгә дә оныта алмыйлар. Көчлерәкләре Иванны җиңә алса да, үзе егыла, бөек кенәзгә юл куя. Көчсезрәкләре Иваннан җиңелүне үзенә бәхет саный. Ә бу ике дус Иванны бөек кенәз буларак түгел, үз ише буларак, шын дус иптәш итеп хөрмәтли, аңа тартыла сыман. Иванның йомык холкы аларны тарта ахрысы. Иван баяр балалары белән уйнаганда үзенең бөек кенәз икәнен онытып, тегеләр белән тиң булып йөгерә, узыша, көрәшә иде. Бер вакыт шундый хәл булды. Уйнап йөргән җирләреннән Харлампи Матвей Яузов атлы кенәз баласы Семен белән бәхәсләшеп китте. Бәхәс сугышка барып җитте. Иванга Семен хаксыз сыман тоелды ахрысы. Ул аны уеннан чыгарды. Семен җылый-җылый кайтып китте. Бераз баргач, ул уенчыларга борылып кычкырды. Харлаша, параша, бик масайма, Иван Васильевичның дусты дигәч тә, борныңны бик күтәрмә. Синең Иван Васильевич турында ни сөйләгәнеңне әйтсәмме? Баяр баласы сүзен әйтеп бетерә алмады. Иван корт чаккандай Семен ягына ыргылды да, якасыннан эләктереп алып, иягенә китереп урды. Нәрсә сөйләде ул? Диде Иван шак ишетелерлек итеп. Иван Васильевич турында Харлаша ни сөйләде? Семен Яузов агарып китте. Иван ярсып, аны кыйный башлады. Аннан аягы белән Семенның тубык шәкәненә тибеп җибәрде. Малай сыгылып төште. Иван Семен өстенә менеп атланды да, йодрыгы кая әләгә шунда сугып, изеп, янә типкәләп, мышнап, ярсып беткәч әйтте. Үтерәм, бабасыр! Диде. Әйтәсеңме, юкмы? Иреннәре күгәреп, канга баткан малай куркуыннан җылый алмыйча сулкылды иде. Иванның күзендә үз үлемен күргәндәй, аның бәбәкләре акайган иде. Ни сөйләде? Диде Иван. Аның сүзе дәһшәтле яңгырады. Ул, диде Семен, үзе Харлампи ягына карап алды. Ул сине, анаң сине, княгиня Елена атаңнан түгел, Василий Ивановичныкы түгел икән, диде. Минем атам Василий булмагач, кем була инде? Патша кәнүшнинде баш ат караучы татар Абяшевтан, диде. Семен туктады. Калганнарын сөйли алмыйм дигәндәй, төртелеп калды. Ләкин Иван рәхимсез иде. Үзен дә, Семенны да кызганмастан тәләп куйды. Сөйлә, берсен дә калдырма. Ничек алай килеп чыга? Семен авырлык белән алынды бу эшкә. Әмма аның башка чарасы юк иде. Хатыннар әйткәннәр инде шулай дип. Әллә ничә ел бергә торып, княгиня Софияның Василий Ивановичтан бәбәе булмаган. Шуңа күрә атаң аны айырган. Оннан соң анаңа княгиня Еленага өйләнгән. Барыбер балалары булмаган. Бик озак вакытлар узганнан соң гына син тугансың. Бүтән хатыннар, бүтән боярлар шунда әйткәннәр. Софияның һич гаебе булмаган икән дигәннәр. Аларның сөйләшкәнен, Семенның ни әйткәнен уенчы үсмерләр ишетмәде. Алар куркышып, өйлешеп, бу кыйнашны читтән карап тордылар. Иван йомшады. Аның янаулы кыяфәте шинде. Ул Семенга кабат сукмады. Бар, диде Иван тыныч кына. Шишмәдә юын. Өеңдә йыгылдым диген. Бу сүзеңне тагын берәүгә әйтсәң, үтерәм. Әйтмим, валлаһи әйтмим, Иван Васильевич, диде малай. Семен буага юнырга китте. Бүтәннәр һаман түмәр кебек катып торалар иде. Иван алар янына килеп, йомшак тавыш белән. Дәвам итәбез, диде. Тәпәшле уен яңадан башланды, ләкин аның кызыгы булмады. Бүгенгә җитәр, диде Иван. Кайтыгыз. Айрылып калган ике дустына ул. Сез дә, диде. Барысы да кайтып киткәч, Иван буа сукмагыннан менеп килүче Семенны көтеп алды. Кил, диде князь. Утыр. Семен тарсынып кына җиргә чүмәште. Хәзер берсен дә калдырмаенча тез, диде хуҗа. Бу сүзне кемнәр ишетте? Мәгълүм булды, бу хәбәрне Естигней, тагын Семен үзе, Аркаши Иваныч ишеткәннәр икән. Харлаша анасы белән апасы сөйләгәндә тыңлап торган булган. Кайда тагын кем шушы сүзне кемгә әйтә, миңа чап. Син минем өченче дустым булырсың. Кулың булам, бөек князь Иван Васильевич, диде Семен. Шул көннән соң Иван алышынган кебек булды.
Ул тагын да төксіләнеп, гәүдәгә сузылып китте кебек. Аңа олылар төсе иңде. Шушы вакыйгадан соң байтак вакыт узгач мөгаен, Иван бер өйр бояр балалар белән Мәскәү елгасы буена ауга китте. Кенәзнең ат менеп ауга чыгасын белүгә, Мәскәү халкы урамда булса, ишек алдында булса, өенә кирип качарга тырыша иде. Иванның гадәте шундый әйләнде, үзе кебек усал дәһшәтле айгырын камчы белән сугып, бар көченә куа. Урамда бала-чага уйныймы, кош-корт, мал йөриме, ак-караны күрми, дөнья туздырып шаба. Аңа шулай ошый. Качканы качып өлгерә алмаганы ат туягы астында кала. Бу юлы ауга чыгар алдыннан Иван яшь боярларга мылтык янына ук җәядә алырга буйырды. Мылтык тавышыннан җәнлекләр курка. Кындыз белән урман тавыгына иң җайлысы җәя белән ук, диде. Ау азагында быргы тавышы ишетелүгә бер урынга җыелырга килешенгән иде. Быргы уйный башлауга сунарчылар берәм-берәм урманнан чыга башладылар. Ау мул булды. Кем күпме тавык аткан, кемгә быжыр, кемгә кындыз эләккәне мәгълүм булды. Әмма яшь бояр Харлашы Задорнов күренмәде. Тагын берничә тапкыр быргы уйнатып карадылар, мылтык шартлаттылар, җавап бирүче булмады. Кычкыра-кычкыра Харлампин эзләргә таралдылар. Ләкин барыбер яшь бояр табылмады. Ихтимал ул адашып урманның теге ягына барып чыккандыр да, әйләнештән кайтып киткәндер. Инде әллә кайчан тавык пешекләп безне көтәдер дип кайтып киттеләр. Харлаша Мәскәү юлында да, өендә дә юк иде. Икенче көнне дә ул кайтмады. Олылар эзли чыгып, 3 көн, 3 төн урман сазлыкларын айкап та югалган сунарчыны тапмадылар. 4нче көнне иртән Харлашының атыгына кайтты. Шул рәвешчә яшь бояр Харлампий Ипполитич Задорнов эссез югалды. Бөек князь Иван Васильевич ах димәде, вах димәде, ике дустының берсе бөтенләйгә югалганына да кайгырамы, сөенәме, әйтүе кыен иде. Күп белүче, күп сөйләүче яшь бояр Харлашының үле гәүдәсе сазлыкка батырылганын 3 кенә кеше белә иде. Иван үзе Харлампийны үтереп сазга батыручы яшь бояр Семен Яузов һәм митрополит Даниил. Ләкин Даниил атакайның бу яшерен маҗарадан хәбәрдар икәнен Иван да, Семен да белми иде. Иван янындагы Харлашы урынын Семен Яузов алды. Тәҗрибәле улы боярлар сәер бер нәрсәгә игътибар иттеләр. Бөек князь үсмер Иван Васильевич янындагы яшь боярлар берәм-берәм юкка чыга башладылар. Кайсы ауда, кайсысы уен вакытында бәләгә тора, һәлак була. Юкка чыкканнар, үлгәннәр урынына Иван яңаларын җыйный. Бөек князь Иван Васильевич турсайганнан турсая барып, җыйрык кашлы, елмаймас бер төксе әдәмгә үрелде. Ана кеше князьбикә Елена Глинская баласының сәер үзгәрешләрен күреп, бик тә борчыла иде. Иван оештырган җинле ат шабыштырулар, җинле сунарлар, җинле уеннар вакытында үлгән яшь боярлар турында халык әллә нинди серле сүзләр сөйли. Әллә ничә тапкыр ана кеше угылы белән күзгә-күз карашып, аулакта сөйләшеп карарга булды. Ләкин Иван ачылып китмәде. Мондый чакларда ул очрашмаска хәйлә таба, очрашканда сөйләшергә теләми. Дурфа сүзләр әйтеп, әдәп фәлән дип тормыйча, саубуллашмыйча да чыгып китә иде. Иван теге чакта тәпәчле уйнаганда Семен Яузов авызыннан ялгыш ычкынган сүзнең таралып өлгергәнлегенә инанды. Бу гайбәтне белгән, ишеткән һәр кеше тынарга тиеш иде. Ләкин бөтен Мәскәү халкын кырып бетереп булмый бит инде. Гайбәт таратучы 10-15 кенә булып, аларны үтереп бетерсә дә, гайбәтнең тамыры кырыса да, Иван кирегә үзгәрә алмас иде. Шат чырайлы кеше була алмас иде. Аның эченә пускан шом, дәһшәтле бер теләк, бу канлы вакыйгалардан соң ана карынындагы яралгыга кинәт жан кергәндәгедәй искәрмәстән кыймылдый башлады. Семен аңа әлбәттә бөтенесен җиткезеп торды. Үзе турында ни сөйләнә, Иван барысын да тәфсилләп белә иде. Шуннан соң ул бәгырендәге нәфрәт яралгысын бик теләп, иркенгә куеп, ләззәтләнеп тәрбия кыла башлады. Иң беренче нәфрәт, зәһәрле нәфрәт анасы князьбикә Елена Глинскаяга аталып шытты. Кеше сүзе хакмы, юкмы, хак булса, димәк ул аның әнисе хәләл ире өстеннән йөреп, гөнаһлы мәхәббәт ләззәте татыган булып чыга. Шул зинадан Иван яралган булып чыга.
Икенче нәфрәт угы мәрхүм бөек князь Василий Ивановичка аталган иде. Димәк, аның тамырларында Донскойлар, 3-нче Иваннар каны акмый. Димәк, аның бөек урыс, Мәскәү князі Иванның тамырларында татар каны йөгерә. Шакшы канлы Иваннан чиста тәмиз эшләр өмет итмә җиһан. Димәк, бөек князь Василий Иванович хатыны Еленаның хыянәтен сизмәслек дәрәҗәдә мәхлук булган. Анасы ат караушы татар астына кіріп ятмаса, біткәнме аңар абруйлы гайрәтле боярлар поплар? Бәс халык хак сөйләгән. Василий Иванович ирлектән мәхрүм, кысыр булган. 3-нче нәфрәт зәһәре Мәскәүнең атаклы атчысы Татар Абяшевка төбәлгән иде. Ул Абяшевны бик яхшы белә. Кечкенәдән ат янында кайнашканда Абяшев аны күп нәрсәгә өйрәтте. Кочаклап күтәреп ияргә беренче ул утыртты. Иван бәхетле иде. Атта йөреп кайткач та иярдән ул аның кочагына егыла иде. Кызык була иде, рәхәт иде. Бәлки чыннан да үз баласы булганга ул Иванны шулай яраткандыр. 4-нче нәфрәте аның үзенә бөек князь Иван Васильевичка аталган иде. Тәхеткә утырып, анасы һәм боярлар әйткәнгә да дип түгел, үз теләгәнен башкарырдай булгач, Иван князь чит илләр белән булган эшләр, Казан мәсьәләсе турында уйлаганда, әнә шул эчке нәфрәт зәһәре катнашында хәл итәргә омтыла. Ихтимал, ул мәрхүм атасына да, анасына да, үзенә карата да гаделсез вә рәхимсездер. Бәлки, берәүсенең дә гөнаһы юктыр. Бу бары тик шипши гайбәт кенәдер. Әмма соң инде, гайбәтме шынмы, Семен авызыннан чыккан сүз үзенең кара сәяхәтен башлаган, һәм ул сәяхәт туктамаячак иде. Хәзер кылынган хаталарны юмар өчен элеккесеннән дә күбрәк хата эшләргә туры киләчәк иде. Озакламый, ат араннары башлыгы, атаклы татар Абяшевның мәетен Кәнүшнидә таптылар. Аның башы ярык иде. Ат тибеп үтергән диделәр. Шулайдыр шул. Гомерен ат арасында уздырган Абяш, «Мә, мине тибеп үтер» дип иелеп, маңгайын ат дагасына тотып торгандыр. Көннәрдән бер көнне Семен Яузов атлы яшь бояр да агулы гөмбә ашап бу дөньядан китеп барды. Якыннары сәер үлеме белән үлә барган саен, князь Иван Васильевичның эчендәге шомлы кодрәт галәмәтләре күз карашында дәһшәтле рәшә булып ешрак уйный башлады. Иван кансызлыкның аргы ягына чыгарга әзер иде. Хәзер аңа рәхбәр генә кирәк. Митрополит Даниил вакыт җиткәнен бик яхшы аңлады. Ул Мәскәүнең бөек князы 4-нче Иванның рәхбәре булды. Әмма дин китапларын ятлаулар, дуга-псалмнарны кат-кат укулар, ширкәү хорында онытылып җырлаулар да бәреп чыгара алмаслык булып, Иванның зиһенендә мәшһүре гүзәл Сөембикә дастаны утырып калды. Кытай иленнән алып бөтен Сибир, Җидесу, Идел-Урал якларында, шиксез Нугай далаларында, Азак Кара диңгезләр, Кырым вә Казан ханлыкларында һәммә җирдә ир-җегетләр сокланып туймаслык гүзәл хатыннар, шибәр татар кызлары яши иделәр. Шулар арасында яши икән гүзәлләр гүзәле бер кыз. Аның янында башка гүзәлләрнең гүзәллеге кояш янындагы зәгыйф шыра булып кына тоела ди. Нугайның иң улы бәге Юсуфның бу гүзәл кызы хакында Һиндстанның бөек падишаһы Бабур Султан үзе шигырь язган имеш. 100 хан, 50 султан, бихисап баһадирлар бу гүзәлне хатынлыкка сораганнар. Ләкин мәгърур гүзәл аларның һәр берсенең башын чаптырган ди. Үзен сорап килгән шаһзадәләргә ул 3 табышмак әйтә икән. Шуларның берсенә генә җавап таба алмаса да, кияү булырга җыенган шаһзадәнең башы казыкка эленә икән. Һәр җегетнең башын гүзәл кыз үзе чаба ди. Надан ир белән яшәгәнче мин тамырымда кырып үләчәкмен дип әйтә икән. Менә шулай Сөембикә турындагы берсеннән-берсе мөгъҗизалырак, берсеннән-берсе мавыктыргычрак һәм сәеррәк риваятләр Иванның күңеленә сабый чакларыннан ук сеңеп калды. Һәм алар торган саен аның вөҗүден ныграк яулый башладылар. Казан ханы Җангали Сөембикәгә өйләнгәндә Иванга ни барысы 5 яшь кенә иде әле. Әмма 5 яшьтә генә булса да, ул барысын күзәтә, бөтен нәрсәне аңлый торган, астыртын эш йөртә белә торган бала иде. Бояр хатыннарының үзара пышылдашканнарын ул яхшы хәтерли.
Җангали хан үтерелгәч, Тол Сөембикәнең мәхәббәт Сафа Гәрәй ханга хатын булганын ишеткәч, Иванның җене чыкты. Әйтерсең лә аның иң матур мәхшукасын борын астыннан тартып алдылар. Иванга 14 тула иде. Иван хатын кызга әллә ничек сәер карый башлады. Кайсысындыр кысып кочаклап үбәсе килә, кайсысын яткызып тәгәрәтәсе, әвәлисе килә, төшенә гел ялангач хатыннар керә. Ул бер вакыт хәтта Сөембикә гүзәлне дә төшендә күрде. Төшләнеп уянып та китте. Бала чакта ук ишеткән Сөембикә гүзәл турындагы мажаралы хикәятләр аның зиһенендә кабат яңарды. Иван Сөембикәгә гашыйк икәнен аңлады. Ул дөнья гүзәле һич шиксез аныкы, Иванныкы булырга тиеш. Сөембикә белән Сафа Гәрәй хан никахы турында ишеткән көнне ул үзен кая куярга белмәде. Сәбәпсезгә иң сөекле бурзаеның бүксәсенә типте. Аты бераз чыгымчылаган иде, аны камчысы белән ярды. Юлында очраган бер мужикны атының күкрәге белән бәрдереп китте. Ләкин бөек кенәзнең ни өчен ярсыганын берәү дә белмәде. Аның җанын ике ашу талады. Беренче ашуы Сөембикәгә иде. Нигә дип ул аның ир җегет булып җиткәнен дә көтмичә, Җангалигә кияүгә чыккан. Инде менә Иван өйләнерлек булып бара. Нигә ул тагын кияүгә Сафа Гәрәй ханга чыккан? Икенче ашуы Сөембикәнең хатынлыкка алган татар ханы әнә шул Сафа Гәрәйгә иде. Шул көннән соң Иван Сафа Гәрәй ханны элеккеге нәфрәтеннән дә әшәкрәк итеп сөйми башлады. Балачак хыялындагы гүзәл Сөембикәне татар Сафа Гәрәй ханнан коткарырга кирәк дип баш ватты ул. Алда аны тагын да күңел кайтаргыч бер нәүмизлек көтә иде. Сөембикә белән очрашу. Ничә еллар Иванның дәһшәтле гаскәренә каршы торырлык көч бары тик Сөембикәдән генә чыга дип уйлый иде Иван. Сөембикәнең мөгъҗизаи гүзәллеге күптән риваяткә әверелгән. Аның акылы ва ирләр сокланырлык батырлыгы турындагы мажара кыссалар телдән телгә күчеп, Иванга бала чакта ук килеп ирешкән иде иш. Яу булып Казанга барган саен, моның нәкъ шулай икәнен үз күңелендә татыган иде ул. Сокланган иде ул аңа. Соклану аша нәфрәтләнгән иде. Нәфрәтләнгән саен ул Сөембикәгә тартыла, аны эзли, төшләрендә күреп саташа. Бер төшендә ул аны үбә, кыша, сөя, шаша, икенчесендә рәхәтләнеп изә, кыйный, бутарлап әллә ниләр кыландыра иде. Иван өчен Казанны алу, Сөембикәне алу булачак. Сөембикәне алу, татарны алу. Татарны алу, бөтен исламны йыгып салу дигән сүз ул. Әнә шундый нәфрәтле мәхәббәтнең әши ләззәте эчендә Иван яу артыннан яу туплап, үз халкын изеп, талап, барган саен 10-50 мең кешесен калдырып, Казанга туктаусыз һөҗүм итә торды. Иванның Казанга омтылуы кытырган үгезнең кыйма киртәне сүзеп, җимереп алга, максатына ыргылуы белән бер иде. Сабый чактагы риваятләр Сөембикәне фәрештә, алиһә итеп сүрәтли иде. Үсмер булып дөньяны үзенчә аңлый башлагач, Иван шул фәрештәне, шул гүзәллек алиһәсен күрергә хыяллана иде. Гүзәлләр күп, аларның барысы да буйсынучан, карусыз, ә Сөембикәне батыр гүзәл диләр. Иванның шул батырлыкны җиңеп, гүзәллеккә ирешәсе килә иде. 30 яшьлек Сөембикә үзе дә белмичә 17 яшьлек Иванны үзенә гашыйк итте. Сөембикәгә тартылу, үч алу нәфрәте белән бергә үрелеп, Иванның иң төп максатына үрелде. Казанны тәмам җимерү теләге аның аңында соңрак оешкандыр. Ихтимал, митрополит белән соңгы сөйләшүдән соң. 7 иклимгә шөһрәте таралган гүзәлне Сөембикәне күрү, үзенеке итү барып чыкмагач, Иван эчендәге мәхәббәт гүзәллеккә омтылу, үч нәфрәткә әверелергә тиеш иде. Сөембикәне алырга кумашаулаучы киртәне җимерергә кирәк. Казанны туздырырга кирәк. Сөембикә Казаннан башка, Казан Сөембикәдән башка яши алмаячак. Икесенең берсен яки икесен дә бер юлы җимергәндә генә митрополит үндәгән максатка ирешеп, Русияны уратып алган ислам мәмләкәтләренең тамырына балта чабып булачак. Башка юл юк. Митрополит белән Иванның уртак сәясәте үз эшен эшләде. Ислам мәмләкәтләренең тамырына балта чабып корытуны Иван исламчылар, мөселманнар кулы белән эшләргә тотынды. Казан бәкләрен туп, мылтык кебек нәрсәләргә сатып алып, кулга ияләштерде.
Тотар казанына эштән таркатучы астыртын көчләр җибәрелде. Эштән ширетелгән җәмгыять җимерелеп төште. Шул ширек җәмгыятьнең ширек бәндәләре дөньяны таң калдырган ханша Сөембикәне, Казанның кануни ханы Үтәмеш Гәрәйне тотып, Иванга саттылар. Иван ул Казан өстенә багып торучы Алла кебек иде. Анда ни нәрсә кылына, кем кая бара, кем кемне үтерәчәк, барысы да аңа ашык күренә. Сафа Гәрәй хан кәсәсенә кем агу салачагында Сөембикәне бәйләп аңа китерәчәкләрен дә ул алдан белә иде. Саталар Казанны, тураклап, бүлгәләп саталар бәкләр. Иван тагын шунысын да белеп торды. Казанны сатып, рәхәт озын гомер кичерергә уйлаган Булат бәк шириннәр дә, аның жан дусты Гәүһәршат бикә дә, буйырган Сәйит тә берсе дә рәхәт күрмәячәкләр. Казанны алуга ук Иван аларны да астырып кистереп бетерәчәк. Мәскәү өчен сатлык булса да, дус булса да, үлгән татар бәге тере бәккә караганда һәйбәтрәк. Бәләдән баш аяк. Ул да бит атасы баласы. Кенәз Василий жан дусты Шах Галинең бөтен корылтай бәкләрен калдырмый суйган, аскан. Татар зыялыларының Мәскәү алдында һичбер гаебе булмаса да, ара-тирә татарны кырып изеп турыш кирәк. Әйе, бәләдән баш аяк. Шуқынса да татар барыбер татар ул. Сөембикәнең әсир алынганын һәм озакламый көзен Мәскәүдә булачагын белгәч, Иван жанын кая куярга урын таба алмый көне-төне изаланды. Ниһаять, ул сабыйлык хыялына, үсмерлек морадына ирешәчәк ләбаса. Гүзәллек, дошманлык иясе бер хатын сүрәтендә аның хузурына киләчәк. Кылбикә. Тарих 959 сәнәдә, Кабан елында, 1551 елда, Ойлул айының 5 көнендә Сөембикәне, угылы Үтәмеш Гәрәй ханны вә ахирәтләрен, вә бик күп Казан бәкләренең хатыннарын, балаларын төягән көймәләр Мәскәү елгасындагы бәрек рәхтымга терәлеп туктадылар. Әсир төшкән ханны, атаклы Сөембикәне, затлы бикәләрне күрергә дип, яр буена бик күп халык төшкән иде. Көймәләрне сакларга китерелгән гаскәр башлыклары да, Сөембикәне озата китерүчеләр дә халыкны таратырга кирәклеген әйттеләр. Воеводалар, яшь боярлар халыкны ярдан, рәхтым яныннан урамнарга таба куа башлады. Юлда арыган бәкләрне дә, яшь ханны да күрсәтергә ярамый янәсе. Әмма хикмәт бүтәндә иде. Сөембикәнең вә ахирәтләренең вә башка затлы бикәчләрнең тутайларының йөзен халыкка күрсәтерлек түгел иде. 23 көн буена жылап, чәчләрен туздырып, тырнаклары белән чырайларын суеп бетергән гүзәлләрне халыкка күрсәтергә ярыймы соң? Халык ни уйлар? Нугай далаларыннан килгән борынгы йоланы үтәве идеме бу? Сөембикәнең йөзендә җәрәхәтләнмәгән урын юк иде. Якын кешең вафат булгач, шулай кылыш зарури, дөрес. Әмма Сөембикәнең максаты йола үтәү генә түгел иде. Мәгълүм ки, Явыз Иван сәрхүш чагында бөтен боярлары вә Казан илчеләре алдында ант ишкән. Мәшһүрә гүзәл хатын Сөембикәне үземә алып күкрәген түшәк ясамасам, урыным җәһәннәмдә булсын дигән. Юк, Сөембикә ул кафир Иванга булмас. Аның чыраендагы төзәлеп бетмәгән җыйзләрен, җәрәхәтләрне күргәч, Иванның Сөембикәдән гайрәте шигәр. Шул максатка ирешү теләге бик тә куәтле иде. Җылау-бузлау вакытында үзен-үзе белештермәс дәрәҗәгә китереп җиткерә дә Сөембикә, өянәге кузгалгандай тырнаклары белән битен, иреннәрен, маңгай тиресен суеп-уеп төшерә иде. Мондый вакытта ул авырту да тоймый иде. Иртән йокыдан уянгач кына җәрәхәтләр әрни башлый. Канга киргә буялган, калынайган иреннәр, бит очлары, яңаклары сулкылдый. Һәр яра эзендә кан тибеше сизелә. Әмма бу әрнүләр Сөембикәгә ләззәт кенә бирә. Аның гүзәллеге, чибәр йөзе, ефәк кебек шома, тыгыз тәне
дошманга тәтемәячәк. Тоткыннарны көймәләрдән 2 кат сак белән алып чыгып, таш кирмән, Кремль эчендәге ярым төрмә, ярым йорт кебек җиргә урнаштырдылар. Икенче көнне үк Иван Сөембикәне күрергә теләде. Йомышлы татарлар да, боярлар да бөек кенәзгә нидер әйтергә теләгән иде. Иван аларның сулышын кисте. «Хәзер үк!» диде. Нишләмәк кирәк? Иван мәшһүрә Сөембикәне көтә-көтә тәкатьсез калган икән, буйрыкны үтәргә туры килә. Сөембикәне зата килгән Нургали, Галимәрдән бәкләр, саклап алып кайткан боярлар шым гына чыгып киттеләр. Озакламый алар Сөембикәне бөек Иван хузурына китереп тә бастырдылар. Сөембикәнең йөзе каплаулы иде. «Талык сәлам, ханбикә!» диде Иван. Җавап булмады. Иелеп-егылып тезләнүдә күренмәде. «Курыкма, мәшһүрә гүзәл Сөембикә ханша!» диде бөек кенәз. «Сиңа монда олы хөрмәт, киң харомнар булыр. Күп халыплар сиңа хезмәт кылыр. Углың Үтәмеш Гәрәй ханны да үз углымдай күрермен. Нишләмәк кирәк ки? Аллаһның гозере шулай булды. Синең әсирлегең куллык түгелдер. Син монда кунак кебек тантаналы бер шартларда яшәрсең». Иван Сөембикәнең дәшмәвен хатын-кызның гадәти кирелеге, ялындыруы гына дип уйлады. Аннан соң биредә Казан бәкләре дә, боярлар да күп иде. Ихтимал, бергә-бер калгач кына ханбикәнең теле ачылыр. Иван ишарәсеннән соң татар бәкләре дә, боярлар да баш ия-ия, артка чигә-чигә чыгып юк булдылар. Иванның һич качан да хатын-кызга ялынганы булмады. Бу юлы ул әсир хатын янында озак сөйләнде. Ләкин Сөембикә селкенмәде дә. Иванның сарыуы кайный башлаган иде инде. Бер җене чыкса, ул кире биткән хатынны изеп, үзгәләп ташларга да күп сорап тормас. Ни гаҗәп, ул түзде. Шулай да кинәт усал хәрәкәт илә Сөембикәнең баш тастарын йолкып алды. Бикә сизми калдымы, әллә юри шулай эшләдеме, ничек торган, шул рәвешле мәгърур басып калды. Ике ушы белән чыраенда капламады. «Мә, Иван, күр» дигәндәй, артык тәкәббер кыяфәттә бөек кенәзнең күзенә туры карады. Иван моны көтмәгән иде. Күзе, карашы, күзләре генә яргаланмыйча калган иде Сөембикәнең. Орылар, яңа җәрәхәтләр, кутырлый башлаган сызгылар, эренли башлаган кышуларны күргәч, Иван булып Иван телсез калды. Хыял шәл пәрәмә килде. Тагын көйсез Иванның кулыннан уенчыгын тартып алдылар. Иван зиһенендәге гүзәл Сөембикәне тагын урладылар. Аның күңелендәге каушауны Сөембикә бик яхшы күреп торды. Бер мизгелгә генә булса да ул рәхимсез Иванны җиңде. Җиңде Сөембикә явыз Иванны. Ул гүзәлләр гүзәле Сөембикә Шибәрне Иванга бирмәде. Ул Иван ихтыярына каршы төште. Иван кулындагы тастарны 2 йодры гына юмарлап, тәхетенә таба атлады. Ләкин ул мөнбәргә күтәрелмәде. Хәлсезләнеп, идәнгә чүкте дә тәхет күтәрмәсенә башын салды. Бөек Мәскәүнең бөек кенәзе җылый иде. 20-не узып, ир-җегет булып ирешкән, явыз, рәхимсез, дәһшәтле кушаматлары алган бу кенәзнең әсир хатын каршында балавыз сыгуын Сөембикә аңламады. Гүзәлләр гүзәле, шөһрәтле ханбикәнең йөзен воеводалар мышлай гарипләгән? Әллә бикәнең кан дошманы Булат бәк ширин этләре эшеме бу? Ирак сәфәрдән матур уенчык алып кайта дип куанып көткән сәүдәгәр баласына уенчык урынына атасының мәйтен алып кайтып биргәндәй нәүмис калды Иван. Кем? Нинди билгесез бер кодрәт Иванның сабыйлык хыялларын җимерә килә. Кайчандыр ис киткеч гүзәл булган шәһәре яман тимгелле, күңел кайтаргыч бер ит бүкәненә әйләнгән. Бираздан Иван аякланды. Тастарны Сөембикәгә ыргытты. Ләкин тастар хуҗасына барып җитә алмады. Юл уртасында идәнгә ашып кунды. Сөембикә тастарга үрелмәде. Иван тынычлана төште. Тәхетенә утыргач ул сабыр, әмма усал тавыш белән: «Кем?» диде. Сөембикә дәшмәде. «Кем сине былай? Күз алдында суям шул кабихне. Нәселен корытам. Татарлармы? Микулинскиймы?
Петрмы? Кем? Әсир жауап кайтармады. Ул Иванның күзенә туры карап, күзен йоммыйча карап тора бирде. Иван сәерсенеп куйды. Моңарчы аның авыр, төксе карашын кичерә алган кешенең булганы юк иде. Әллә нинди олы мәртәбә яулаган поплар да, гайрәтле баярлар да Иванга туры карап тора алмыйлар иде. Карасалар да күзләрен шундук читкә алалар иде. Сәерсенде Иван. Бу җәберләрдән Сөембикә шашканмы әллә юкса? Әллә ул ишетми, күрмиме? Ишетүен ишетә Сөембикә, күрүен дә күрә, әмма ул күз кабагын ябып алырга да онытып, хыялы белән айдалада йөри иде. Табанлы күлдә ахирәтләре белән су кыйна иде. Сөекле казанындагы гөл бакчасында истирахат кичә иде. Бичара тоткын бикә күзләрендә чагылган әнә шул бәхетне, ләззәтне күрде Иван. Шуңа да ул Сөембикәнең җәрәхәтле ямьсез чырайыннан гүзәллек эзли иде. Рәхимсез Иванның рәхимсез бәгырендә наз сеңере тартылып, зиңләп куйды. Булган ул матурлык, булган. Ләкин ул матурлыкны изгәннәр, хәнҗәр илә яргалаганнар, әмма үтерә алмаганнар. Ул илаһи гүзәллек Сөембикәнең күз алмаларыннан чыгып, кирфекләренә урынып китә дә, бит алмаларына, иреннәренә тарала да, гарипләнгән йөз әллә нинди нурланыш эчендә кала. Иван ишек тарафына кычкырды. Кем бар анда? Керегез, диде. Тавышка Сөембикәне Казаннан алып кайткан баярлар белән Казан бәкләре керде. Тәхеттә утырып торучы Иванга идән уртасындагы яланбаш басып торган Сөембикәгә, аяк астында аунап яткан баш каплавышына карап, монда нинди хәлләр булганын аңларга мөмкин иде. Кем? Диде бөек кенәз. Кем бикәне шулай рәнҗетте? Кем эше бу? Үзен, хатынын, балаларын бүген үк шаптырачакмын. Баярлар да, татарлар да шумланып кенәзгә бактылар. Үзе, диде воеводалар. Үзе, диде татарлар. Үзе, Иван Васильевич. Бу катгый вә ышандырырлык җавап кенәзне биразга ихтыярсыз калдырды. Бер уйласаң, бу хәбәр әдәм ышанырлык түгел иде. Икенче уйласаң, Сөембикәнең холкына, мәгърурлыгына, үҗәт кирелегенә бу фәгалият тәңгәлдә килә кебек. Әмма Иванның катлаулы рухы бу җаваптан тынычлык ала алмады. Нигә сакламадыгыз? Диде ул сабыр вә дәһшәт илә. Нигә юл куйдыгыз? Аның үзен-үзе җафалавын ярыктанмы карап тордыгыз? Тәхет янында куркыныч шом урнашты. 23 көн буена аның ни кылганын нигә күзәтмәдегез? Нигә кулларын бәйләп, аның йөзен сакламадыгыз? Иван шундук тикшерү хөкем ясап карар чыгарды. Һәм юл буе Сөембикәнең ишеге төбендә сакта алмашлап торган беренче боярны, воеводаны һәм татар бәкләрен зинданга ябарга кушты. Бу хөкем барышында Сөембикә ничек баскан шул рәвештә тора бирде. Сөембикә көймәсендә килгән боярлар белән татар бәкләрен алып киткәч, Иван калганнарга әйтте. Сөембикәне патша хатыны кебек тәрбия кылырга. Улын Үтәмеш Гәрәйне хан кыяфәтендә тотарга. Бикәне даруларга, эшкерүчеләр чакырып, 1 ай эчендә элеккеге хәленә китерергә. Хәтта элеккесеннән дә сәламәт, шибәр булсын. Аның йөзендәге һәр сызык өчен башыгыз белән җавап тотачаксыз. Бу сүзләрне Иван куркытыр өчен генә әйтмәде. Сөембикәне якыннары белән Балчык бистәсе дигән татарлар шәһәрчегендәге бик яхшы йортка куйдылар. Бу йорт үзе бер шәһәрчек кебек иде. Койма калга белән уратылган, эчендә берничә бина, мунчасы, бакчасы, хәтта шишмәсе кыюсы да үзендә иде. Тоткыннар биредә үзләре теләгәнчә яши ала. Әмма Сөембикә вә Үтәмеш Гәрәй хан янына нык сак куелды. Кашу-кашмау мәсьәләсеннән битәр, бикәнең үзен-үзе үтерүе һәм үзен-үзе тагын җәрәхәтләвен тыю максатыннан чыгып, берничә ышанычлы бояр хатыны, күп воеводалар урнаштырылды. Әсирләр янына ашчылар, мич ягучылар, өйне, ишек алдын җыештыручылар белән Сөембикәнең җәрәхәтләренә май сөртүче хатыннар гына керә чыга ала иде. Аларның һәрберсе шымчы эләкче,
һәр сүзне җиткереп, һәр адымны күзәтеп торырга куелган жасуслар икәнен Сөембикә яхшы белә иде. Алар Кырым, Нугай, Казан ягыннан килгән кешеләрне Сөембикә белән очраштырмау өчен дә куелган иде. Әсирләргә ишек алдына, бакчага, чишмәгә чыгып йөрергә рөхсәт ителгән, әмма тышкы капкаларга, капка башларына, өй түбәләренә, арт ишекләргә 3 сәгатьтән 3 сәгатькә алмашынучы каравыл бастырылган. Алар һәр адымны күзәтеп кенә торалар. Сөембикә белән ахирәтләре олы бүлмәгә җыелып, дала җырлар җырлыйлар, җырлыйлар да җылыйлар. Янмас кыз бәйтен моңлыйлар, моңлыйлар да тулгыйлар. Тулгап-тулгап янә кайгыларын сөйлиләр. Үтәмеш Гәрәй хан берничә көн алар тулгаганны тыңлап утырды. Соңра бу эш аны туйдырды бугай. Ул ишек алдына чыгып, ялгызы гына уйный башлады. Көннәр шулай гел бер төрле әкрен уза иде. Үтәмеш азмаз бәйтләр тыңлый, ахирәтләрнең даланы сагыну кичәләрендә катнаша, көндезләрен ишек алдында үзенә уен таба. Шулай таяк атып, шүрәкәй уйнап, үзенә кызык табып йөргәндә, ул ишек алдындагы юынтык су түгә торган баз янында шүплектә иснәнүче бер көчекне күрде. Көчек тә Үтәмешкә карап алды. Май, диде Үтәмеш. Көчекнең койрыгы зырлап әйләнә башлады. Үтәмеш аш-су өенә йөгереп кереп, бер телем ипи белән бер кисәк сөякле ит алып чыкты. Ризыкны күрүгә көчек атылып Үтәмеш янына килеп җитте. Май, аша май, дип сөйләнә, ул көчеккә ипи турап ташлады. Алдына ит куйды. Берәрсе тәмле ризыгымны тартып алмагай дигәндәй, көчек алак-ялак карангалап, кабаланып ашый башлады. Үтәмеш сак кына көчеккә үрелде. Бәләкәй май яңа хуҗасына сырпалана башлады. Ризык ашалып беткәч, Үтәмеш әйтте: "Әйдә май, хәзер уйныйк инде. Син миңа иптәш булырсың", диде. Үтәмеш йөгергән булып китте. Көчек уйнаклап аңа иярде. Үтәмеш абынып егылган булды. Көчек тә чиремдә мәтәлчек атарга тотынды. Бик озак уйнады алар. "Үтәмеш", диде Нәргәтай. "Өйгә керер вакыт җитте. Сиңа шәй тәмләдем." Аерылышуны сизеп тор ахрысы, көчек чиный башлады. Үтәмешкә дә сагыш төште. "Китмә син, көчек", диде сабый. "Мин сиңа оя ясап бирермен. Исем дә кушармын. Исемсез ат та, исемсез эт тә булмый. Табылдык булыр синең исемең. Ризамы?" Эт ризалык белдереп өрә-өрә койрык булгады. Үтәмеш шундук утынлыкта оя ясарга кереште. Оя әзер булгач, ул: "Табылдык, менә синең йортың, кер", диде. Көчек түмәрләр арасындагы ояга кереп ятты. Шул көннән соң Үтәмеш Гәрәй ханның әсирлектәге көннәре жанланып китте. Көчек белән сабый хан иртәдән кичкә чаклы кытыра уйнадылар. Көчекнең тамагы тук, Үтәмешкә иптәш бар. Үтәмеш табылдыкны лапта шүрәкәй уйнарга да өйрәтте. Бәләкәй май хуҗасы лапта белән бәреп җибәргән шүрәкәй артыннан томырылып шаба да, шүрәкәйне авызына кабып, хуҗасына китереп бирә. Икесенә дә кызык, сөенеч. Капка өстендә түбәдә сакта торучы мылтыкчыларга да кызык. Алар да көчек белән бала уйнаганны рәхәтләнеп карап торалар. Бер көнне шүрәкәй койма өстеннән урамга очып чыкты. Табылдык капка астыннан урамга утылып чыкты да, иткәнче ишек алдына керде. Аның авызында шүрәкәй иде. Үтәмеш акыллы кешеген тәгәрәтеп сөйде. Шуннан соң шүрәкәй койма капка өстеннән гел урамга аша башлады. Үтәмеш Гәрәй ханга шундый дус табылганга өйдәгеләр дә сөенеп туя алмады. Сабый кич төшкәч кенә өйгә кереп егыла да йокыга китә. Хатын-кызлар төннәр буе бер нәрсә турында пышылдаша. Ничек итеп Казан, Нугай яки Кырым белән багланыш тотарга? Ничек итеп Әмир Юсуфка хәбәр җибәрергә? Ничек итеп туганнарны берләштереп Казанны сакларга? Ничек итеп бу кыллыктан котылырга? Атасы аны ташламас, абзыйлары да, агалары да ярдәм итәр. Күрәләтә булай әсирлектә калдырмаслар. Хәбәр бирү һич мөмкин түгел. Сак каравыл кат-кат куелган. Урамның бу ягыннан үтеп-сүтеп йөрүче юк. Урамның аргы ягыннан гына йөрергә рөхсәт. Ябылуда яткан вакытта гадәттән тыш хәл булды. Ишек алдыннан Үтәмеш атылып керде дә: "Анакаем",
диде. Менә! Үтәмеш анасына шүрәкәй сузды. Бу ни? Диде ана. Бу шүрәкәй, диде бала. Шүрәкәйдә язу бар. Сөембикә шүрәкәйнең ике ягында да гарәп хәрефле язу күрде. Каян алдың моны? Диде бикә. Табылдык, урамнан алып керде, диде сабый. Сөембикә язуны сөртеп бетерде дә шүрәкәйгә нидер язды. Мә, улым, табылдык белән тагын шулай уйнагыз, диде ана. Үтәмеш ишек алдына чыгып китте. Сөембикә белән Нәргәтай томаланган тәрәзәнең пәрдәсен шак кына ачтылар. Урамның теге ягында билгесез бер кеше арба төзәтеп ята иде. Ул янына килеп төшкән шүрәкәйне алып, аның урынына шунда ук бүтән шүрәкәй ташлады. Ул арада табылдык капка астыннан атылып чыкты да шүрәкәйне эзли башлады. Ниһаять, ул яңа шүрәкәйне табып, иснәп-иснәп карады да тешләп, янә капка астыннан кереп юк булды. Берничә тапкыр шулай кабатланды. Шулай итеп, Сөембикә атасына хәбәр җибәрә алды. Иван куйган бер ай вакыт бетте. Иртәгә Сөембикә сәламәт кыяфәттә бөек кенәз алдында басып торырга тиеш. Сөембикәнең кәефе әйбәт иде. Әллә шүрәкәй аша язылган хатлар аның күңелен юатып җибәрдеме? Әллә Иван белән күрешүдән нинди дә булса яхшы нәтиҗә көтәме ул? Бу турыда Нәргәтай да белмәде. Ул булай уйлады. Сөембикә Иванга әсирлектән котылу шартларын әйтер. 50 000 жылкыдан бер патша да баш тартмас. Башында акылы булса, Иван бу форсатны ышкындырмас. Ләкин Нәргәтай бик нык ялгыша иде. Иван патша Сөембикә белән Үтәмеш Гәрәйне 50 000 баш жылкыга гына түгел, 100 000 ат башы чаклы алтынга да алыштырмаячак иде. Ни өчен соң Ханбикә сизелер-сизелмәс елмая? Нәргәтайның сораулы карашына Сөембикә әйтте. Беткән баш беткән, диде. Ахиретем, Ханымбикә, диде Нәргәтай. Язык булыр. Сөембикә җавап бирергә өлгермәде, ишектә сакчылар пәйда булды. И Ханбикә, диде сакчылар башлыгы. Бөек кенәз сине көтә. Сөембикәнең ай буе бик теләп дәваланганын Иван белеп торды. Бу эшне ул үзенчә юрады. Ханбикә кирелеген ташлап язмышына буйсынды янәсе. Шуңа күрә ахрысы Иван гадәттәгегә караганда да кәефлерәк иде. Бу юлы сакчылар Сөембикәне тәхет харамына түгел, Иванның аерым бер йортына алып килделәр. Бу йортта сәясәт, халыкара мөнәсәбәтләр турында сөйләшенмәгәнлекне Сөембикә ишектән керүгә үк аңлады. Бу бөек кенәзнең күңел ача торган харамы иде. Өстәл тулы сый-нигъмәт, шешәләр, табыннан түрдәрәк шаршаулы ятак. Ятак янында идәндә ләгән белән зур чүмеч, су белән тулы тәпән тора. Йөзен ашыгыз, диде хаким. Ике сакчы ике яктан килеп, Сөембикәнең йөз каплавышын алдылар. Сөембикәнең йөзе чистарган, җәрәхәтләр җөйләнеп, тимгел-тимгел булып торсалар да, элеккеге гүзәллекне каплый алмыйлар иде. Һич сүзсез, ишарәсез генә сакчылар юк булды. Хаким Иван белән әсир Сөембикә икәүдән икәү генә калды. Яхшы, диде князь. Бек яхшы. Ул озын җилән кигән, эчтә бер төрле дә киеме юк икәне сизелә. Тагам өстәле янына килеп, Иван 2 көмеш савытка хәмер койды. Кил, диде хуҗа. Дәстәрхан сине көтә, Сөембикә. Кылбикә урынында кала бирде. Ялгыз гына эшү эш түгел, диде князь. Ләкин аның тәкъдимнәре нәтиҗәсез булды. Иван кинәт Сөембикәгә таба борылды һәм аңлады. Бу кире беткән хатын Иванга буйсынмаячак. Алайса, нигә ул киенгән, ясанган? Нигә ихтыярый дәваланып төзәтенгән? Кенәз патша үз савытындагы эчемлекне бер йотым белән эчеп бетерде дә, үзенчә мыгырданып, күз ачып йомганчы җиләнен салып идәнгә ыргытты. Иван анадан тума ялангач калды. Сөембикәнең моңа бер дә исе китмәде. Иванның кыланмышы аңа тәэсир итмәде. Хуҗаның җене кытыра башлаган иде инде. Барыбер сындырам бит мин сине, татарвинская сука, дип ул янаулы рәвештә корбанына таба атлады. Шул мәлне Сөембикә бер ыргым ясап, әллә каян гына хәнҗәр тартып чыгарды. Тұрып кал, диде бикә. Тұрып кал, Иван,
Кенәз туктады. Тагын бер атласаң, хәнҗәрем үз бәгыремә батар. Әсир ханша күзләреннән Иван шуны төшенде. Бу хатын әйткәнен эшләячәк. Сөембикә дә Иван карашыннан аңлады, кенәз кузгалмаячак. Ул бикәнең үлемен теләми. Әмма кайсы ират җинси теләген үти алмаганда туктап кала. Хатын кыз каршылык күрсәтсә, ирләр кытырагына. Селкинсәң дә үз дигәнемне башкарам, диде Сөембикә. Кафирдан нәҗисләнеп үлгәнче, үземне үзем битерәм. Менә шунда син минем мәйтем белән теләсә ни кыла аласың. Иванның сеңерләре бушанды. Җиңелгән, ризалашкан кыяфәттә ул җиләнен алып киде дә янә бер көрәгә аракы эчте. Үз алдына урысча сөйләнә-сөйләнә тәрәзә янына килде. Калын пәрдәне аша төште. Сөембикә аңларлык итеп. Юкка уйныйсың син, Кылбикә, диде. Сине үз астыма салу миңа 3 сукыр тиенгә дә тормый. Синең ризалыгың кирәк миңа. Иван кемгәдер кул булгады шикелле. Үтәмеш угылыңны кызган, диде князь. Угылының исемен ишеткәч, Сөембикә тәрәзәгә ыргылды. Сакчылар Үтәмешне каядыр алып китеп бара иде. Үтәмеш! Дип кычкырды бикә. Ләкин сабый аны ишетмәде. Ул арада Иван «Сука!» дип акырып Сөембикәгә ташланды. Сөембикә ышкынып китте. Бар ишектән дә сакчылар керде. Кылбикә хәнҗәрен күкрәгенә төбәде. Кемдер аның аягы астына егылды, кемдер кулын тотарга омтылды. Ул арада бикә берничә мәртәбә кискен хәрәкәт ясады. Сакчылар аның хәнҗәрен алып, кулларын кайырдылар. Сөембикәнең күкрәгеннән, йөзеннән шаулап кан ага. Үзе шикерәеп Иванга карап каткан иде. Мәйтемне нәҗисләрсең, Иван, мәйтемне, диде. Сиңа мәйет өстендә яту төс. Иван моңарчы түзде, әмма халыклар алдында бу сүзләрне тыңлау хурлык иде. Кенәзнең миенә кан китереп борды. Бөек кенәз Сөембикә янына атылып килде дә, канлы битенә сугарга теләмәде. Сөембикәнең эшенә типте. 1 типте, 2, 3 типте. Сөембикәнең ихтыярсыз гәүдәсе ишелеп төште. Иван ысылдап кул изәде. Сакчылар чыгып китте. Ул янә бер көрәгә хәмер эчте. Аннары җиләнен салып идәнгә ыргытты. Иван салмак кына канлы гәүдә янына килде. Сөембикә сулый иде. Иван ашыкмыйча гына Кылбикәне шишендерде. Эше беткәч, ул янә аракы эчте дә, «Аска, зинданга!» дип кычкырды. Сакчылар атылып керде. «Саклагыз һәм дәвалагыз». Сөембикәнең канга буялып биткән хәрәкәтсез гәүдәсен 2 сакчы астагы тар зинданга төшереп яткыздылар. Хатыннар, табиплар чакырып, аның яраларын бәйләп, бераз су йоттырдылар. Димәк, Сөембикәне янә сауыктырып, Иван җиңәргә өметләнә. Сөембикә һич карусыз яшәде бу зинданда. Битен, күкрәген юып бәйләргә, май сөртергә, чүпрәк алыштырырга кергән хатыннарга да ул карышмады. Ул янә бик теләп дәвалана, төзәлә башлады. Тыштан тыныч күренсә дә ул эчтән яна иде. Кая алып киттеләр Үтәмешемне? Үтерергәме? Зинданга ташларгамы? Хәбәр алу өчен тизрәк сауыгырга кирәк иде. Ихтимал төзәлгәч аны Иван тагын үз харомына чакыртыр. Шунда Үтәмешнең язмышы билгеле булыр. Ахирәтләре турында уйлап та, аның үзәге өзгәләнә иде. Дәвалау 20 көннән артып киткәч, «Иртәгә Иван янына барасың, юмарт бул, Тилебикә», диделәр хатыннар. Ләкин икенче көнне дә, аннан соң да аны зинданнан алып чыкмадылар. Иван татарлар өстенә яуга китте, диделәр. Ядигәр хан.
Казан тарихында ялтырап алган, ялтыраган көнне үк дансыз сүнгән бу шәхесне замандашлары да, тарихчылар да мөгаен аңламаслар. Бер карасаң, ул урыс ягыннан татарларга каршы яу шаба. Мәскәү өчен Явыз Иван өчен үзен аямый. Бер үзе 10 урыс өчен сугышып, үз туганнарын кыра. Икенче карасаң, Ядигәр Солтан татар ягыннан урысларны аяусыз кыра. Монда да аңа тиң батыр табылмас. Бу нинди мәсләксезлек, бу нинди мәгънәсезлек соң, дип аптырый халык. Тәрбиядән киләме бу, әллә аның зиһенендә бер хилафлык бармы? Мөхәммәдияр остаз бу турыда гел уйлана килде. Гомеренең соңгы көннәрендә дә Казан җимерелгәч тә ул тарих дәфтәренә шул сүзләрен язып һәлак булды. Икесе дә бардыр, диде остаз. Тәрбиясенә баксаң, анда да мәсләксезлек, мәгънәсезлек. Үз башында да зиһен шамалы булды Ядигәр ханның. Аның өченче бабасы, Алтын сарай ханы Кечек Мөхәммәд вак көнчелек илә кан кардәшләрен турап, олы агасы Улуг Мөхәммәдне тәхетеннән куып, үзе хан булган кеше. Аның ханлык сөрүе дә мәгънәсезлек белән тулган иде. Ил куәтләнмәде, тагын да ныграк какшады. Аның угылы Әхмәт хан да, аның угылы Сәйид Әхмәт тә, аның угылы Касыйм хан, ягъни Ядигәрнең атасы да, якын күршеләре белән тату яши алмыйча, дин кардәш, тел кардәш, кан кардәш каны агызып, дөнья куйды. Атасы Касыйм хан үлеп, Хаҗи Тархан тәхетенә ямгурчы утыргач, тарих 949 сәнәдә 1542 елда, күсе елында, Ядигәр Мөхәммәд Хаҗи Тарханнан Мәскәүгә китә. Мәскәү сәяхәтенә чыгу аның үз башына килмәгәндә булыр иде. Олы дусты, Нугайның атаклы мирзасы Исмәгыйль бер сунар мәҗлесендә яшь дусты Ядигәр Солтанны үз чатырына алып кереп, шаһитларсыз гына әйтте. Син, энем Ядигәр, булай йөрмә. Хаҗи Тархан тәхете тирәсендә күп чуалсаң, атаң Касыйм хан дошманнары да, тәхеткә утырган хан агаң да, башка көндәшләрең дә сине тураклап ташларлар. Каш син Хаҗи Тарханнан. Үскәч, ныгыгач, кайтырсың. Үзем сиңа булышырмын. Ядигәр Солтан уйга калды. Күрәсең, ул агасының хак сүз сөйләгәнен аңлады. Кая кашыйм, диде ул. Нугайгамы, Казангамы, Кырымгамы? Тиле, диде мирза. Нугай нигә сиңа? Казан узакламый, урыска буйсыначак. Кырым синең дошманың. Мәскәүгә кит син. Мәскәүгә? Диде Солтан. Урыс арасынамы? Мәскәүгә, урыс арасына, диде мирза. Иван минем жан дус. Менә хат. Шул хат анда сине кеше итәр. Ямгурчы хан, диде Ядигәр. Син киткәнгә куаначак кына. Куанышыннан хәтта юмартланып, сиңа күп мал да бирәчәк. Мәскәүдә яшәү үзе бер гомер ул. Анда тормыш бүтән, кәйф сафа, мәхшукалар. Яхшы хезмәт итсәң, Иван өйләндерер үзеңне. Исмәгыйль мирзаның ниятләре алагаем зур иде. Юсуф агасын Нугай әмирлегеннән төшереп, үзе әмир булу иде аның исәбе. Юсуф әмирне төшерер өчен башта Хаҗи Тарханны үз кулыңа алырга кирәк. Кайчанда булса ул һич шиксез бөтен Нугай Хаҗи Тарханга баш булачак. Ядигәр дә Мәскәүдә тәрбия алып, Хаҗи Тарханга хан булып кайтачак. Мәскәү аның терәге, Ядигәр хан аның дусты булачак. Менә шунда ниһаять ул бөтен далага хуҗа булачак. Ямгурчы хан Ядигәргә акчалата да, маллата да өлеш чыгарып, олылап, үз илчеләре һәм Иванның Хаҗи Тархандагы илчесе Федор Нужин белән Мәскәүгә озатты. Мәскәүгә барышлый Федор Нужин тәкъдиме илә Ядигәр Мөхәммәд Солтан Касыйм шәһәрендә туктап, Шах Гали янында бик озак кунак булды. Бу Федор Нужинның сәясәте булып, Ядигәргә Шах Гали аша Мәскәү тәрбиясе бирә башлау иде. 8 көн кунак булып ятканда, яшертен генә бузага хәмер кушып, Ядигәрне бик каты сыйлап, сый арасында аның колагына Шах Гали белән бер сүз тукып торды. Кардәшем Ядигәр Солтан, син Мәскәүдә озаклап яшә. Иванга тугры хезмәт кыл. Яу һөнәренә аннан өйрән. Яңадан
Хаҗи Тарханга хан булып кайткач та, остазың Иванны мине онытма. Синең кыйблаң Мәскәү, диде. Бөек кенәз Иван Васильевич Исмәгыйль Мирза язган хатны да Ямгурчы хан ярлыгында Шах Галинең химая мәктүбен дә укып тормады. Ул барыннан да хәбәрдар иде инде. Ул бер сүзсез Ядигәр Мөхәммәд Солтанны үз янына хезмәткә алды. Чын дөресе, Ядигәр Солтан бик шая, батыр җегет булып чыкты. Атта йөреше, кылыч уйнатуы, мылтыктан төз атуы, курку белмәс батыр булуы күпләрне сокландырды. Иван аны Шах Гали белән бергә яуга йөртә башлады. Кырым чикләренә, татарларга каршы булса да, Литва гаскәрләренә яу шапканда да, Ядигәр кая җибәрсәләр, шунда каһарманлык илә орыша иде. Аның белән бергә яу шапкан боярлар шак катып сөйләделәр. Әллә алмашына ул Ядигәр, әллә үзе шулай курку белмәс, исән калмаслык булса да, ул яуның иң хәтәр җиренә омтыла. Бөтенесе үлеп биткәндә дә ул исән чыга. Гаҗәп, тилелеге белән батырмы ул, әллә батырлыгы белән тилеме, диделәр. Иван да, Шах Гали да Ядигәр Мөхәммәд Солтанны бик олылап яши башладылар. Бигрәк тә Казанны камап сугышкан елны 1550 елда Ядигәрнең Мәскәү ягыннан татарларга каршы батыр орышыннан соң Иван аны уң ягына утырта торган булып китте. Беренче булып Шах Гали, аннан соң Ядигәр Мөхәммәд Солтан урын ала. Моннан олы хөрмәтнең булуы мөмкин түгел. Утырган урыны белән генә түгел, урысча матур җырлавы белән дә Ядигәр гел мәҗлес күрке саналды. 8 ел Мәскәүдә яшәваны урыстан һич аермаслык итте. Аракыны ул бик шәпләп эчә. Шушка ите аның иң сөекле тагамы. Шаярып кына, көлке өчен генә булса да ул шукынып та ала. Мәҗлестәшләргә кызык була. Шуңа күрә Ядигәрне боярлар бер генә мәҗлестән дә калдырмыйлар. Бик мул, көр һәм рәхәт яшәде Ядигәр Солтан Мәскәүдә. Ихтимал, ул бөтенләйгә шунда калганда булыр иде. Заманалар үзгәреп, Хаҗи Тарханда тәхет тирәсендә чуалыш башланып, аны үз иленә чакырттылар. Аның кайтуын Исмәгыйль Мирза да, Юсуф әмир дә, Хаҗи Тархан халкы да бик тили иде. Шулай итеп, Ядигәр Мөхәммәд Солтан Мәскәү дуслары, мәхшукалары белән хушлашып, Иваннан олы бүләкләр алып, тәхеткә утырырга дип, Хаҗи Тарханга кайтып китте. Кышкы озын юлда кайта торгач, Хаҗи Тарханда сәясәт кинәт үзгәргән булып, Ядигәр кайтып төшкәндә тәхеттә Дәрвиш Гали хан булып утыра иде инде. Мәтәвекле бер хәлдә калды, тәхеткә чакырулы Ядигәр Солтан. Исмәгыйль Мирза да, Юсуф әмир дә кыен хәлдә иде. Яңа ханны төшерү мөмкин түгел. Ул Исмәгыйльнең дусты. Ядигәр белән нишләргә соң? Бер юл кала. Хәзергә тәхет яны тынычланганчы аны Хаҗи Тарханнан ераграк тотарга, ягъни кунакка чакырырга кирәк. Һәм шулай иттеләр дә. Исмәгыйль Мирза аны үз кышлавына алдырды. Хәттин ашкан сый, бүләкләр куйды. Ядигәр алдындагы хатасын юар өчен Исмәгыйль Мирза үзенә дә бик кадерле булган быжралар тизеп, чүкеп эшләнгән тимер күлмәген бүләк итте. Дала мирзаларында андый сугыш киеме бик сирәк. Иң бай мирза Исмәгыйльдә генә иде. Тагын җәй җитеп, иң мәшһүр бәкләр, мирзалар йортында кунактан кунакка йөреп, көз якынлашкач, яңадан Мәскәүгә китәргә иде Ядигәрнең исәбе. Шул хыяллар белән йөри торгач, ул Әмир Юсуфка Сарайчык каласына да килеп җитте. Юсуф әмир дә Солтанны бик олылап каршылады. Яз җитеп, җәй башлангач, Юсуф бәккә Казаннан илчеләр килде. Алар Казанга хан сорый. Хан белән гаскәрдә кирәк ди. Менә шул чакта Әмир Юсуфка әрәмтамак Ядигәрдән котылу форсаты чыкты. Гаскәр бирмәсә дә, Җиһанша, Турай, Яншура атлы мирзалар белән 200 кеше биреп, Әмир Юсуф Ядигәрне Казанга озатты. Менә сиңа иң мәшһүр тәхет, Чыңгыз каны, Казан ханы Ядигәр, диде Юсуф. Ядигәрнең күзләре аларды, тилерде. Ул ике дә уйламыйча камалышта калган Казанга хан булырга ризалык биреп, ияргә сикерде. Казанга хан булып, үз баш булып яши башлагач онытмассың, диде Юсуф, озатып калганда. Ядигәр куркынычлар белән тулы мажаралы сәфәргә китте.
Ядигәр Иванның Казанга котышкыш зур яу әзерләгәнен Мәскәүдә чакта ук белә иде. Туп мылтыкны йөзәрләп, меңәрләп кыйдырганнан ук белеп була иде. Бу һөҗүмнән Казан исән калмаячак. Шул сугышта Ядигәр Солтан Мәскәү ягыннан гаскәр башлыгы булып катнашырга тиеш иде. Ул шулай булыр иде дә. Ядигәрне Хаҗи Тарханга тәхеткә чакырттылар. Менә хәзер Ядигәр Иван белән Шах Галигә каршы сугышыр өчен алны-ялны белми дала буйлап шаба. Юлда барганда аларга бик күп казаклар килеп кушылды. Алар ялланырга хуҗа эзләп йөрүче кашкын мирзалар, иле куган, атасы каргаган байгышлар иде. Тора-бара Ядигәрнең алайы 500 санына җитте. Шулай итеп, алар Идел кишүенә килделәр. Юлаучылардан сораштылар. Кишүләрдә туп мылтык, кылыч белән коралланган урыс гаскәре күпләп тора икән. Нугайлар Шулман кишүенә китте. Монда да кишү бик каты сакта иде. Нишләргә дә белгән юк, Шулманны торрак урында йөзеп чыгарга кирәк дигән фикергә туктадылар. Уңай урын эзләргә Яншура батыр китте. Күпме генә көтсәләр дә, ул әйләнеп кайтмады. Аның җегетләреннән шак исән калган бер казак әйтте ки, безнекеләрне кырып бетерделәр. Яншураны әсир алдылар, диде дә жан тартты. Ул арада урман эшләтеп, яр буйлатып та дошман гаскәре якынлашканын әйттеләр. Исән калган яралы казак изеннән төп гаскәрне, Ядигәрне эзли килүчеләр булып чыкты бу. Тәртипсез сугыш башланды. Ядигәр аш арысландай каты орышты. Үзенә туры килгәннәрне турап кына сала торды. Дошманнар да чигенергә уйламады. Ядигәр йөзләп җегете белән көчкә качып котылды. Бераз шапкач, хәл алгач, уйлаштылар. Хәзер бөтен кишүләрдәгеләр дә Ядигәрнең Казанга омтылганын белә булыр. Йөзә белгәннәре үзе йөзеп, йөзә белмәгәннәр аты койрыгына ябышып, Шулманны кишәргә булдылар. Шулманның жай урынын эзләгәндә, алар тагын 2 тапкыр дошман каравылы белән орышты. Нәтиҗәсе шул иде. Ядигәр янында нибары 50 кеше торып калды. Аларның да 7-се хәтәр җәрәхәтле иде. Ул 7-не үз ихтыярында калдырып, 43 кешесе белән Ядигәр Солтан Шулманга керде дә, әкрен генә йөзеп ары якка таба китте. Bir җегетнең аты хуҗасыз гына йөзеп ярга чыкты. 38 кешелек атлы белән Ядигәр юлсыз-нисез урман аша Казанга йөри башлады. Казан капкасын шакыганда аның янында 30 җегете калган иде. Аларның Казанга исән килүе мөгъҗиза белән бер булды. Ядигәрнең шарасыз, хансыз, жансыз Казанга килеп җитүе улуг бер бәйрәмгә әверелде. Өмет үзгән халык янә баш калкытты. Шул сөенеч белән яшь мирзалар Казан эчендәге 4 урыс боярын, 17 мылтыкчысын үтерделәр. Хәл алып, мунча кирип шәйләп алуга ук Ядигәр Мөхәммәд Солтанны Казан тәхетенә хан итеп күтәрделәр. Нәрсә булды бу Ядигәргә? Хан булуы аны шулай үзгәртте. Баксаң, ул батыр кылыччы гына түгел, хәтәр җитәкче дә икән. Бернигә карамыйча, ул Казанны дошманнан саклау өчен бик үҗәт рәвештә оештырып җибәрде. 10 башларны, 100 башларны, 1000 башларны җыеп, гайрәтле нутык сөйләде. Яу эшләрен, Иван гаскәрләренең торышы турында төгәл, кыю буйрыклар биреп, шөпшә оясына таяк тыккандай, өметсез йокым сораган угланнарны, бәкләр, мирзаларны тузгытты. Мәйдандагы җыенга килмәгән бәкләр мирзаларның өенә үзе йөреп, кайсына җәза биреп, кайсына телдән әйтеп, тинкәләренә тиде. Инде беттек, иң яхшысы Иванга баш орыйк, дип халык арасында кыткы таратучы мирзалар койрыкларын кыстылар. Шул мирзаларның Камай атлысы беренче көнне үк Ядигәр хан белән эләгешеп алды. Камай мирза капкаларны ачып, Иванны калага кертү ягында иде. Сугышып үләбез, диде Ядигәр хан. Ә минем үләсем килми, диде Камай. Камай белән иярченнәрен төнлә өйләрендә алып, зинданга ябарга дип, Ядигәр хан яшерен әмер бирде. Бу эшне сизенепме, берәрсе серне җиткердеме, 7 урыс тоткынының бугауларын шишеп, Камай Казаннан чыгып Иванга килде. Ул үзе белән тагын 200ләп сотлык татарны да каладан алып чыккан иде.
Инқираз. Казанга һөҗүм башлар алдыннан Иван гаскәр каршына чыгып, хәтәр нутык сөйләде. Сез татарларга каршы барачаксыз. Православный дин һәм дә мөхәддәс ширкәү өчен мин канымны гына түгел, жанымны да фида итәргә телим. Христос өчен үлү үлем түгел, ул мәңгелек җәннәт. Татарларны кызганмаска, Алла үзе аларны кырырга, үтерергә, бетерергә куша. Җиңсәгез, Казанны алсагыз, сезне бәхет басачак. Шибәр хатыннар, алтын көмеш, яхшы айгырлар, гәнимәт, үлҗә маллары, бөтенесе сезгә калачак. Һөҗүм алдыннан Иван Кол Шәриф имамга, Шах Гали, Ядигәр ханга хат язып, илчеләр юлладылар. Иван сугышмаска өндәде. Баш ырмасагыз, кырам, диде. Шах Гали Ядигәргә ихтияри Иван ягына чыгарга кушты. Кол Шәриф имам Иванга язган җавап хатында булай диде. Син миңа баш ыр дисең. Кисеп төшерсәң генә ул баш синең аяк астында булыр. Ядигәр агасы Шах Галине эттән алып эткә салып сүгеп, пычрак Иванның тәһарәтсез җирен ялап яшәүче син дип хат язды. Хат хәбәр алмашканнан соң, Мәскәү явы Казанны тыгыз быжырага алды. Иван бу яуга 150 мең кешелек гаскәре белән килгән иде. 100 меңе җәяүле, 50 меңнән артыгы атлы гаскәр. Казанның үз эчендә гаскәр бик аз иде. Гаскәр угланнардан тыш корал тотарлык 40 мең ир-егет һәм арттан һөҗүм итеп торырга 30 мең бөктермә, ягъни пускын атлылар. Бөтенесе 70 мең сугышчы дигән сүз. Иван гаскәрен булай урнаштырды. Ул үзе хан булында торачак. Шах Гали булак белән кабан тоташкан җирдә, зират артында. Төп гаскәр Арча кырында. Уң кул гаскәр Казан елгасының аргы ярында. Булак тамагында сакчы гаскәр, сул кул гаскәр булак уртасында. Иван 10 кешегә бер тарам дөмбе әзерләтте. 10 кеше бер бүрәнәне күтәреп, капкаларны ватарга тиеш иде. Шиллә аеның 23-се көнне Иван һөҗүм башлады. Бөтен ялауларны чыгарып барырга кушты. Ул үзе белән Дмитрий Донскойның 1380 елда Мамайны җиңгәндәге әләмен һәм тәресен алып килгән иде. Иван аттан төште. Баярлар да җәяүләнде. Бар да гыйбадәткә тотынды. Бик тәфсилләп шукынганнан соң, Иван янә гаскәр алдында нутык сөйләде. Христиан диндәшләрегез тоткында интегә. Жаныгызны кызганмагыз. Христианны, Христосны хурлатып, үз халкыңны татарлардан җафалатуга караганда, мин үзем сезнең белән шушында үлүне артык күрәм. Бар да үкереп җылый иде. Иван янә шашып-шашып шукынды да атына атланды. Һөҗүм башланды. Сугышның беренче көне. Иван алга Юртавыл гаскәр җибәрде. Юртавылда 7000 урыс мылтыкчысы иде. Юртавыл Булак күпереннән чыкты да Кабан күле белән Казан арасындагы үргә таба китте. Капкага 2 ук адымы ераклык калгач, Иван күпердән гаскәренең олы бүлеген чыгара башлады. Ул арада Юртавыл тышкы хан капкага җитеп килә иде. Шул чак капкалар ачылып китте. Казанның 5 меңлек атлы гаскәре атылып чыкты. Атлы гаскәр Юртавылны кысырыклап чигендерде. Олы гаскәр белән Юртавылны бергә Булак күперенә куганда, Иван ярдәмгә Юрий Шемякин белән Федор Троекуров җитәкчелегендәге 2 бүлемне җибәрде. Өстәмә гаскәр килгәнне күргәч, татарлар калага кирип бикләнде. Бу сугышта 2 яктан да үлүчеләр күп булды.
Сугыш барган арада Шах Гали үзенең гаскәре белән Орша кырына күчеп өлгерде. Бу орыш шуның белән тамам булды. Сугыш тынуга ике яктан да коралсыз кешеләр килеп, мәетләрне җыйный башлады. Иван Васильевич үз кунышына кайтып, хан болында 3 чиркәү салырга боерды. Бу чиркәүләр шатыр кебек булырга тиеш иде. Чиркәүләрнең берсе үзенә, калганнары гаскәр өчен. Сугышның икенче көне. Сугыш иртәсе Иванның буйрыгыннан башланды. Булакның уң ягында яр буйлый орымнар куярга кушылды. Орымнар, ягъни бурап эшләнгән 3 диварлы күчмә ныгытмаларны Иван күп итеп әзерләткән иде. Бу орымнар артына туп яшереп була, мылтыкчылар да шул бурага сыенып ата. Берничә кеше бу бураларны кирәк урынга этеп күчерә ала. Үзенә күрә бу кичкенә генә калга, урыслар үзләре әйткәнчә, Гүләй город, күчеп йөрүче шәһәрчек иде. Шул орымнарга ышыкланып мылтыкчы гаскәр Казан коймасына якын килеп чокыр казый башлады. Бу чокырлар Казан капкасыннан чыгучы атлыларга кымшауларга тиеш иде. Булак тамагында Нургали капкасына якын ук Таһир мунчасы урнашкан. Таһир мунчасының таш бинасына Иван казаклар гаскәрен кертеп тутырды. Казаклар мылтыктан атып, Казан диварлары өстендәге татарларны чүкеп тора башлады. Нургали капкасыннан һөҗүмгә чыгучы атлыларны да бу казаклар шактый кырды. Орымнар буралып беткәч, аларны Казан коймаларына якын күчереп, артларына бик күп туп куйдылар. Князь Курбский җитәкчелегендәге гаскәр, ягъни уң кул гаскәр, Казан елгасының ар ягына урнашырга тиеш иде. Өлгерә алмады. Сугышның 3нче көне. Курбский үз гаскәре белән Казаннан түбәнрәк барып урнашты. Бу бүлектә 18 мең кеше булып, шуларның 12 меңе атлы, 6 меңе җәяүле мылтыкчы казаклар иде. Юртавыл Орша кырыннан Казан артына күчәргә буйрык алды. Урыслар гаскәр күчереп мавыккан арада Казан һөҗүм башлады. Гаять кыю рәвештә татарлар ялангач кылыч айкап, орымнарга качкан мылтыкчылар, тупчылар, җайдаклар өстенә ябырылып, бик каты кырды. Иван тиз генә Дмитрий Хилковның алгы гаскәрен сугышка кертте. Татарлар чигенергә мәҗбүр иде. Бу сугышта князь Юрий Шемякин каты яраланды. Ике яктан да бик күп кеше кырылды. Төш авышкач, кара болытлы каты давыл чыкты. Хан болындагы, Орша кырындагы, Казан елгасы ярындагы урыс шатырларын кубарып, давыл урысларның бик күп кимәсен батырды. Орым бураларын аударып, кайырып атты. Бу галәмәт урыс баскынчыларына бик авыр тәэсир итте. Күбесе зарлана, бер-берсен Мәскәүгә кайтып китәргә котырта башладылар. Хәтта байтак кына боярлар да бөек князьгә әйтте. Иван Васильевич, ташлык без бу эшне. Җәй үтте, көз җитте, кыш борын төбендә, Русия ерак, Казан баш орырга һич теләми, диделәр. Иван аларны сабыр гына тыңласа да, Казан яныннан китәргә уйламый да иде. Сугышның 4нче көне. Князь Михаил Воротынскийга Казан янындагы орымнарны торгызырга, яңаларын куярга кушылган иде. Аның кешеләрен татарлар һөҗүменнән князь Иван Мстиславский үз гаскәре белән сакларга тиеш иде. Казанның аз санлы мылтыкчылары бөтенесе 50ләп булыр, җәяшеләре, тупчылары бер юлы Воротынский гаскәрен ата башлады. Мылтык, туп, җәядән ату кинәт туктап, капкадан бөркелеп, атлы гаскәр чыкты. Воротынскийныкылар, Мстиславскийныкылар белән кушылып, татарларга каршы төште. Хәтәр сугыш башланды. Катырыштан соң бик күп кешеләрен ат аяк астында калдырып, татарлар чигенде. Күпер өсте татар сугышчыларының мәетләре белән тулган иде. Казан гаскәре чигенүгә Воротынскийныкылар булактан 50 сажин арада орымнар куеп өлгерде. Бираздан Казан шәһәре шундый орымнар белән тыгыз быжыра кебек уратып алынган иде инде. Казан батырлары капкадан чыгып, орымнар янына ук шабып килеп һөҗүм итә торды. Алар төнлә шәһәрдән чыгып, дошман ыстанына хәтле барып сугыша, урысларга һич тынгы бирми иде.
Иван ул көнне төне буе ширкәүдә шуқына Аллага ялварды. Бу көнне урыс мәйетләре күбрәк җыелды. Татарлар да бихисап күп батырларын җирләде. Атаклы батырлар Исламбәк, Бахшандыбәк, Сөенчеле һәм бик күп угыланнар, яшь мирзалар кафир кулыннан шәһид китте. Сугышның 5-нче көне. Князь Михаил Морозов бураларга түшәм җәеп, шул манараларга туплар менгезергә рөхсәт алды. Өйләдән соң буралар әзер булып, тупларны шунда менгезделәр. Тупларны корып, туп-туры койма өстеннән Казан урамнарына ата башладылар. Казан җәячеләре дә, мылтыкчылары да диварга менә алмый, урымнардан мылтык, туп ата. Казанлылар хәтта капкадан да чыга алмый иде. Иванның 100 тубы үз янында форсат көтә. 150 тупның 20ләбе Казанга туры атып тора. Калкынырга ирек бирми. Кырым капкасы башлыгы Карамыш угылан ябылып ятуга чыдый алмыйча, гаскәрен алып чыгып, Иван Мстиславский өстенә ябырылды. Мстиславский каушап калмады, каты сугыш башланды. Мстиславский 2 җирдән каты яра алды. Татарлар да, урыслар да күп кырылды. Карамыш угылан аты аксап, әсир алынды. Исән калган татарлар калага кирип качты. Карамыш угыланны Иван янына китерделәр. «Ничек анда, Казан эчендә?» диде бөек князь. «Күпме атлы? Дарыгыз бармы әле? Күпмегә җитәр?» «Баскынчы князь», диде Карамыш. «Угыланнарның барысы да Ходай кылатлы түгел бит. Син атаң Ходай кыл угыланны хурлап сүз әйттең. Ата хурлау татарга хас түгел», диде бөек князь. «Менә хас бит. Урыс ягына чыккан ата түгел. Казан кайчан кылыч ташлый, Карамыш? Без кырылып биткәнчегә хәтле сугышырга ант иштек». Бу җегет баштук Иванга шамаган иде. Сөйләшүе тагы да яманрак икән. «100 камчы», диде Иван. Карамыш угыланны аркасы шиләнеп биткәнче камчы белән ярдылар. Ләкин Иван аннан бер кәлимәдә сүз тартып ала алмады. Бу көн шулай узып китте. Сугышның 6-нчы көне. Иван хәтәр һөҗүмгә әзерләнеп биткән иде. Әмма татарларның тышкы гаскәре аның ниятен җимерде. Япанча батыр, Арча бәге Яуш Баһадир, Шунак Мирза, Әюп бәкләр куәтле гаскәр туплап, Арча кырында туручы урыс гаскәре һәм Казан елгасының ар ягындагы мылтыкчыларның артына төшеп, хәтәр дарбә ясадылар. Япанча ару белмәс куәт иясе иде. Ул дошман гаскәрләре артына пыскын атлылар куеп, бер өлеш атлыларны Яуш Баһадирга, икенчесен Шунак белән Әюпкә биреп, үзе төп гаскәр илә идарә итәргә алынды. Беренче дарбә шул кадәр кискен кыю булды ки, куәтле давыл узып киткәннән соң, өелеп калган бүрәнәләрдәй мәетләр, жан тарталмыйча газапланучы яугирләр, яралы җылкылар белән бөтен Арча кырытылды. Япанча быргы кычкыртты. Сугышчылар өермә булып, яу кырын ташлап, урманга элдерделәр. Күп тә узмастан, япанча гаскәре тагын качкан җирдән чыгып, өчесе 3 яктан килеп, Иван җибәргән ярдәм гаскәре өстенә ябырылды. Сызгырып, бырга акыртып, «Хулулулу» дип, дәртсендерү авазлары белән 10 000 тояк тавышы күк күкрәү кебек гомум гөрелтегә әверелде. Мәскәүнең хәтәр коралланган гаскәрләре кыелып төште. Аларның йөрәген курку шаукымы каплап, кайсы ихтиярсыз урынында катты, кайсы мылтык аткан булды. Күбесе кире борылып, күзен башына кайтып, шигенә башлады. Ләкин соң иде инде. Алар камауда калды. Ихтиярсыз дошманнарның башы казык башындагы кабак кебек иде. Татарлар шапкан сайын бер баш аска тәгәри торды. Бер кылыч 5-10 кабакны тәгәрәткәч, булак ягыннан кара яу гаскәре күренгәч, япанча тагын быргы кычкыртты. 2 сулыш алганчы, япанчыныкылар урман авызында иде инде. Иван ул төнне йокламады.
Воеводаларда кара хәүефтә иде. Бу афәттән япанчадан котылу юк иде. Иван сабыр гына, хәтта ялварулы тавыш белән әйтте. Тагын 5 көн шулай булса, безне кырып бетерәчәкләр, диде. Япанчаның мәете өчен кеше үзе теләгәнне миннән сорап алачак. Япанчаны тере килеш китергән мужик булса, шул сәгатьтән баяр булачак. Баяр кеше князь булачак. Князь кеше бөтен керемнәре белән бөтенләйгә Кашира каласын алачак. Кем шуңа алына? Мин, диде князь Тритяк Лышаков. Мин аны иртәгә тереләй алачакмын. С Богом, диде Иван Васильевич. Сугышның 7-нче көне. Казан каласы ял итә. Капкаларга зур һөҗүм юк. Иван да, бөтен воеводаларда япанча белән мәшгуль иде. Князь Лышаков үз гаскәрен үрләр артына, ярлар арасына кертеп пустырды. Анда пускын гаскәр турганы урман авызындагы япанчага күренми иде. Әмма япанча пускын гаскәр барын белде. Чөнки Казан каласының иң биек манарасы Илекмән түбәсеннән аңа ялау булгыйлар. Ялау бер аска төшеп, кинәт күтәрелсә, якында куркыныч бар, пускын бар дигән хәбәр була. Ялауны аркылыга булгасалар, каш, шиген, сугыш кырын тиз ташла, сезне камыйлар дигән буйрык була. Япанча Явышбәк белән Шунак мирзага чапкын җибәрде. Пускын гаскәрне узуга япанча кире борылачак. Лышаков белән орыш башлаячак. Ул арада Явыш белән Шунак Лышаков гаскәрләрен арттан кырырга тиеш иде. Пускын гаскәр барын белмәгәнгә салышып, япанча арша капкасына таба китте. Калганы нәк ул ниятләгәнчә булды. Камалышта калган Лышаков гаскәре тәмамысы кырылып бетте. Зур җиңү иде бу. Сугышның 8-нче көне. Иван бүген япанчага каршы Дмитрий Хилковны, алгы гаскәрен җибәрде. Аның артыннан ук үз гаскәренә барырга кушты. Бу сугышта ике якта күп кырылды. Күп кенә татарлар камалышта калып әсир төште. Япанча шигенергә мәҗбүр иде. Шуннан файдаланып, урыслар Казанны йырымнар белән каплап бетерә язды. Ләкин япанча тик ятмады. Әледән-әле һич көтелмәгән яктан кинәт һөҗүм итеп, дошманнарны борчып, кырып торды. Сугышның 9-нчы көне. Иван 45 мең кешелек гаскәрен япанча ягына җибәрде. Шуларның 30 меңе атлы, 15 меңе җәяүле мылтыкчылар иде. Бер бүлек япанчаның үзенә каршы китте. Япанча өйрмә булып шул бүлеккә һөҗүм итте. Татарлар килә башлагач, урыс атлылары кире чаба башлады. Татарлар канатланып, алар артыннан чаба, кыра китте. Җиңү шаукымы белән япанча Илекмән манарасындагы ялауның аркылыга булганганын күрми иде. Сугыш куышның иң кызган чагында ике яктан арттан урыслыларның пускыннары чыгып, япанчаны урап алды. Ни өчендер Явыш гаскәре яукырына килмәде. Шуның аркасында татарлар тузакка эләкте. Бу сугыш хәтәр сугыш булды. Котылу юклыгын белгәч, япанча гаскәре яраланганны сизмичә, авырту тоймыйча орышты. Арча кыры капкадан алып урманга хәтле 8 чакрым ара татар мәйетләре белән капланган иде. Качып китә алганнарны куып җитеп әсир алдылар. Бу урышта 340 татар тоткын алынды. Калганнары кылычтан, ядрәдән узды. Япанчаны гына таба алмадылар. Әсир төшкәннәр арасында ул юк иде. Аның качып китүе мөмкин эш түгел. Ул сугышның уртасында иде. Аны мәйетләр арасыннан эзләделәр. Табылмады. Япанчаның зиннәтле ябынчасын да, атын да таба алмадылар. Изелеп танымас дәрәҗәгә җиткәннәр арасында да аныкына охшаш кием, хәнҗәр күренмәде. Бетте япанча. Юкка чыкты. Ләкин аның батырлыгын татарлар гына түгел, урыслар, дошманнар да мәңге онытмаслык иде. Бу хәбәрне алгач, Иван сөенеченнән җылап, чиркәүгә кереп,
шашып-шашып шуқына-шуқына гыйбадәт кылды. Гыйбадәттән соң Иван япанчаны җиңгән сугышчыларына олы-олы бүләкләр бирде. Япанчаны үтергән кешене ул эзләтеп карады, ләкин төгәл генә берәү дә әйтә алмады. Япанчаны мин кылыч белән шаптым, гөрзи белән мин ордым, табанчадан мин аттым дип 38 кеше әйтте. Япанчаның мәйете табылмау сәбәпле Иван вәгъдәсен җиренә җиткезә алмады. Сугышның 10-нчы көне. Иван ярлык яздырды. Ярлыкны тоттырып, япанча гаскәреннән әсир алынган татарны Казанга җибәрде. Бетте, япанча юк. Үзегез килеп баш исәгез, багышлармын, ярлыкармын. Имәсәгез, тоткыннарның барысын да үтереп бетерәчәкмен. Казанны җимереп, яндырачакмын. Илче татар шундый җавап белән кайтты. Казан үлгәнче рышачак. Иванның карары бик тә хәтәр булды. Ул япанча батырларын орымнар алдына баганаларга бәйләп куярга кушты. Казыкка бәйләнгән татарларга Казан диварларыннан ук мылтык атучы туганнарына «Бирелегез, капкаларны ачыгыз, безне үтертмәгез, ачыгыз капкаларны!» дип кычкырырга боерылды. Ату тукталды. Урыс ягыда тын калды. Казан эчендә киңәш бара иде. Баскынчылар әсир татарларга якын килде. Япанчаның арысландай батыр татарларына атмаслар дип, Иван бик күп җәяүле мылтыкчыларын казыкка бәйләнгән тоткыннар янына җибәрде. Казан тере гаскәр белән тыгыз уратылды. Байтак шулай тын торганнан соң дивар өстенә Кылшариф имам калыкты. Ул башына оппак шалма ураган, өстенә оппак шапан кигән иде. «Мөселманнар», диде имам. «Тоткын төшкән япанча батырлары, сезнең яудашларыгыз изге сугышта һәлак булды. Япанча батырда Әюп бәк, Шунак бәкләр, һәр мәрхүмнең урыны җәннәттә булсын. Алар җихад сугышында шәһид киттеләр. Хода рәхмәт кылсын. Сез бугауда, сезнең артта меңләгән кафир тора. Сез үз гәүдәгез илә исламның кан дошманнарын саклап яклап торасыз. Ни генә кылсагыз да, алар сезне барыбер үтерәчәк. Сөннәтсезләр кулыннан үлүгә караганда, мөселман кулыннан шәһид китү яхшырак. Рәнҗемәгез. Аллаһ сезне рәхмәтеннән ташламасын. Амин. Шул мәлдә үк дивар өстендә санаусыз күп җәяүчеләр, мылтыкчылар калыкты. Иткәнче дошман өстенә меңләгән ук, ядрә, таш кирпеч, бүрәнәләр ява башлады. Уклар бәйләнгән әсир татарларның барысын да үтереп бетерде. Дошман гаскәре дә бик күп кырылды. Айныганнар орларга кирип пусты, ераграклар кача башлады. Шулай итеп, япанча батырның соңгы җегетләре үз туганнары кулыннан узды. Бу җиңелүдән соң Иван Казанны бүген иртәгә ала алмасына ышангач, 2-3 көн нишләргә, ни уйларга белми, көне-төне чиркәүдә шукынып ятты. Шиллә айы бетеп, көз җитте. Айлул айы башланды. Гаскәр дә бик йончыды. Бихисап халык кырылды. Җәрәхәтлеләр белән хан болын тулды. Бишбалта янында урыс мәетләре 10 меңләп күмелгән иде. Иванның пушаманда икәнен бөтен гаскәр белә. Ләкин Мәскәүгә кайтып китик дип әйтүдән бүтән бер генә яхшы киңәш бирүче дә булмады. Шундый җенле көннәрнең берендә Иван шатырына Камай Мирза килеп керде. Аның белән сөйләшкәннән соң Мәскәүгә китәргә җыенган Иван кинәт үзгәрде һәм икенче көнне күтәренке күңел белән үзе янына киңәшче воеводаларын һәм алман тупчыларын җыйды. Камай Мирза Иванга Казан кешеләренең серен ачты. Казан кешеләре хан шишмәдән су ала, шишмә шәһәр астында икән. Бу шишмәгә юл Нургали капкасы астыннан уза, ди. Суга шул юлдан йөриләр имеш. Шишмәне шартлатсаң, татарлар сусыз калачак. Хәрби киңәшмә нәкъ шул турыда, ягъни хан шишмәсен шартлату хакында иде.
Хан шишмәсенә бара торган җир асты юлы белән иң якын ара Таһир мунчасыннан иде. Мунчаның идәне астыннан казып, шишмә юлына хәтле барырга да дары куеп шартлатырга дигән нәтиҗә чыгардылар. Шул көннән башлап Иван ара-тирә һөҗүм иткән булып, җир астын казуга бөтен көчен җикте. 10 көн дигәндә җир асты юлы әзер булды. Сугышның 20-нче көне. Җир казучыларга суга төшүче татарларның сөйләшкәннәре ишетелеп тора иде. Шул урынга 11 мичкә дары куеп томаладылар. Мичкәләрдән чыгу юлына дары сибеп чыктылар. Сибелгән дарыга ут төртеп, җир казучылар Таһир мунчасына үрмәләде. Бу эш таң ата башлагач булды. Бер заман җир ярылып, өскә күтәрелде. Каты шартлау дөньяны селкетте. Диварлар ишелә башлады. Таш, балшык, көянтә, мичкә ватыклары һавага очты. Шартлау янында булганнар арасында йөрәкләре ярылып үлүчеләр дә бик күп иде. Бу шартлау шишмә юлын томалады. Казан эчендәгеләрнең җанына курку иңде. Тиз генә диван җыеп киңәштеләр. Бер яктагы бәкләр: "Казанны Иванга бирик, булай кырылып бетәбез", диде. Икенче яктагылары: "Юк, Казанны бирсәк, чынлап та кырылып бетәчәкбез, сугышып үләбез", диде. "Эчәргә су юк, балалар, хасталар, картлар бар. Кое казыйбыз", диделәр икенчеләр. "Черек күл суын эчәрбез, әмма Иванга бирелмәбез". Бу як җиңде. Кое да казылды, ләкин кое суы эчәргә яраксыз булып чыкты. Бер атна эчендә кое суын Черек күл, Мунча күлендәге суны эчеп, аш казаннары бозылып, бик күп кеше тәгәрә бүлде. Ачлык, сусау, шарасызлык кешеләрне тәмам аяктан йыкты. 2 атна буе Иван бер туктаусыз һөҗүм итеп торды һәм янә каты шарт илә илчеләр җибәрде. Казан янә илчеләргә әйтте: "Үле беткәнче сугышабыз", диде. Казан шәһәре эчендә балалар тилмерешеп үлә, җәрәхәтлеләр кибегеп вафат була, таза-таза сугышчы ирләр дә көчкә йөри башлады. Хәтәр мөхит, курку, өметсезлек, шарасызлык көннәре иде бу. Капкаларны ачарга дип инде иң батыр сугышчылар да иткәли башлады. Күз алдында тилмереп үлүче сабыйлар, хатыннар, яшь кызларга карап алар да икеләнә иде. Орша кырында япанча гаскәре җиңелгәч, качып котылган әсирләр Казаннан 10 чакрым арада кырган ясап куйдылар. Бу кырган дигәннәре агачтан 2 кат бурап, эченә туфрак тутырып эшләнгән кечкенә ныгытма кальга иде. Япанча җегетләре шул кырган кальгага икмәк, пешән, корал ташып куйдылар. 500 чамасы кешелек бу гаскәр Орша кырындагы дошманнарны кырып, шушы кырганга кунарга кайта торган булды. Иван өчен тагын бимазалы көннәр башланды. Кырган татарларына Иван Семен Микулинский белән Даниялу Юрьев князьләрне зур гаскәр белән җибәрде. Яланда бик каты орышканнан соң татарлар кальгага кирип качты. Дошман гаскәре кальганы камап алды. Урыслар күп туп тарттырып, кальгага туктаусыз атарга тотындылар. Татарлар арткы капкадан чыгып, Орша ягына качарга ниятләде. Ләкин ерак китә алмадылар. Урыслар аларны шылгап алдылар. 300 татарны кырып, 200-ен әсир алдылар. Кальгадагы ашлык, корал, пешән, атлар дошман кулына төште. Әсирләрне ганимәт үлҗә малларын Иванга затып, Микулинский белән Юрьев Оршага китте. 10 көн буе дошманнар авылларны, Оршаны таладылар. Баскынчылар шак катты. Мындагы икмәкнең, мал-туарның муллыгына, өйләр тулы сусар, тиен, кеш, җыфар, кондыз, аю-бүре тиреләренең күплегенә князьләрнең исе акылы китте. Кисмәк-кисмәк бал, таслап-таслап өелгән ефәк, киндер тукыма, тун толып, итек-читекләрне күреп, хәйран калдылар. Шул малның бөтенесен талап, авылларның бөтенесенә дә ут төртеп, Шулман буеннан Оршага чаклы 150 чакрым арадагы шәһәр авыллардагы хатын-кызлар, балаларны әсир алып, ир җегетләрне кылычтан уздырып, бөтен урыс әсирләрен азат итеп,
Мәскәү гаскәре Казанга Иван янына кайтты. Арша ягыннан 5000 әсир, 12 арша бәге, 7 ширмеш башлыгы, 300 ил агасы Иванга куып китерилде. Иван бу җиңүне ишеткәч, бу байлыкны күргәч, сөенеченнән җылый-җылый, шукына-шукына гыйбадәт кылды. Шулай итеп, ашыга башлаган Мәскәү гаскәренә мул ашлык, көтүе белән сыер җылкы китерилде. Япанча җегетләренең җиңелүе, Арша каласының тармар ителүе, Казан эчендәгеләрнең рухын тәмам сындырды. Сугышның 37нче көне. Иван тау ягы татарлары ширмешләре белән Камай Мирзаны Ядигәр ханга илче итеп җибәрде. Бирелергә өндәп ярлык язды. Юк, диде Ядигәр хан. Баш бирмибез, сугышып үләбез. Иванның 150 тубы бер туктаусыз Казанга ата башлады. Туплар туктауга бөек кенәз атлы гаскәрне җибәрде. Аннан җәяүлеләр һөҗүмгә күчте. Иван үзе алгы гаскәр янына килеп һөҗүмгә өнди башлады. Иванның бу батырлыгы урысларга рух өстәде. Гаскәр каты һөҗүмгә китте. Татарлар кала эченә кирип качты. Урыслар чигенгәндә Казанның агач диварларына ут төртеп өлгерде. Аталык, Нугай, хан капкасы янындагы күперләр дөрләп янып бетте. Диварлар янып ишелде. Эштәгеләргә эш артты. Җимерелгән урыннарны төзәтергә, мәйетләрне җирләргә, яңа бура бурарга, атлы гаскәр чыгар өчен күперләрне төзәтергә кирәк иде. Буларның барысы да ядрә яңгыр астында башкарылырга тиеш иде. Бу көн урыслар беренче тапкыр Казан ныгытмасы өстенә менеп сугыштылар. Ләкин уклар яңгыры аларны чигенергә мәҗбүр итте. Төн чыкканчы татарлар ишелгән диварларны томалап ямап куйды, күперләрне төзәтеп бетерде. Сугышның 38нче көне. Дошманның атлы гаскәре ял итә. Җәяүлеләр, мылтыкчылар һәм бөтен туплар көне буе туктаусыз атып торды. Татарларга баш калкыту мөмкин түгел иде. Казанның бик күп биналары җимерелеп бетте. Манаралар каты зыян күрде. Сөембикә манарасының өске 4 каты тәмам җимерелде. Казан эчендә эш китү чире таралды. Бик күпләр бөкшәе бүлде. Бик күпләр ядрәдән яки җимерелгән бина, кирпеш астында калып һәлак булды. Җәрәхәтлеләр дә берәм-берәм җан тартты. Сугышның 39нчы көне. Михаил Воротынский белән Иван Выродков Казан диварларына терәтеп үк бурап эшләнгән маш манаралар куйды. Бу машларның биеклеге 6 сажын иде. Маш өстенә унышар туп менгезделәр. Бу туплар Казан эченә, урам күчәләргә туры төзәп ата башлады. Туплар белән бер рәттән оста мылтыкчылар да урамга чыккан бер татарны шүкеп тора иде. Йомыш белән чыккан хатын-кыз, бала-чага барысы да ядрә тиеп үлә. Урамнар, ишек аллары мәетләр белән тулды. Урамнар ат белән дә, җәяү дә йөреп булмаслык хәлгә килде. Татарлар төнлә өемнәр, орымнар, чокырлар, кырганнар ясарга мәҗбүр иде. Алар шуларга качып сугышты. Шушы хәлдә Иван Казан капкаларына күп гаскәр җибәрде. Зәйнәш бәк җитәкчелегендәге атлы гаскәр аларга каршы бик каты жан ачуы белән орышты. Бу сугыштан соң урыслар чигенде. Михаил Воротынский бик күп җирдән яраланды. Петр Морозов үлем җәрәхәте белән Ыстанга кайтып ауды. Урыслар туплар атып торудан файдаланып, 2 урыннан Казан дивары астында казылган яшерен юлларга 48 кисмәк дары куеп калдырдылар. Кичтән куелган дарыны шартлатырга кушканчы, таң атаратмаста Иван чиркәүгә кирип бик озак шукынды. Кояш чыгып килгәндә, котышкыч шартлау бөтен Казанны, тирә-якны тетрәтте. Бүрәнәләр, кеше гәүдәләре, таш балчык һавага чөелде. Озак та үтмәде, тагын да катырак шартлау ишетелде. Һавага бик күп кеше мәетләре, урталай өзелгән гәүдәләр, аерым башлар, аяк-куллар күтәрелде дә, бөтен дөньяны тузан төтен каплады. Иван: "Бог с нами!" дип һөҗүмгә буйрык биреп, янә чиркәүгә кирде. Ул шашып шукына башлады. Татарлар исә котышыргыч шартлаудан айнып,
Йорт үшін барыбыз да үләбіз, дип қылышқа тұтындылар. Андрей Курбский 12 меңлек ғаскәрі белән Алабуга капкасына Казан елгасы ягыннан һөҗүм итте. Өстән таш, бүрәнә ташлап, татарлар Курбскийның бик күп җәяүле ғаскәрен кырды. Курбский чигенергә мәҗбүр иде. Хан капка, Нургали капкасы, Аталык, Төмән капкаларына да урыс ғаскәре якын ук килде. Сугыш кызганнан кыза барды. Шапкын баяр ширкәүгә килеп керде дә, шуқынып, Аллага ялваручы бөек кенәз Иванга дәште. Патшам, сиңа сугышка барырга вакыт, ғаскәрең татарлар белән катырыша, бүлек башлыклары сине көтә, диде. Иван кузгалмады. Икенче шапкын килеп аны тагын сугышка өндәде. Иван ашыкмыйча гына шуқынып бетерде дә ширкәүдән чыкты. Ул шәһәргә җиткәндә Казан өстенә әллә ничә урыс әләме кадалган иде. Иван килгәнне күргәч, ғаскәр тагы да каты сугыша башлады. Өстән кайнар сумала сибәләр, бүрәнә, таш тәгәрәтәләр, әмма урыс ғаскәре эшкә бәреп кирде. Сугыш Казан урамнарына күчте. Михаил Воротынский ярдәм сорап шапкын җибәрде. Иван үз ғаскәреннән яшь боярларны сугышка кертте. Татарлар сөңге кылыч, пычак белән сугыша иде. Сугыш бик хәтәр булды. Озакка тартылды. Дошманнар йорт түбәләреннән мылтык белән урамдагы татарларны каты кырды. Татарлар шигенә-шигенә ишек алларына кирде. Талау башланды. Ачык калган йортларга кирип, урыслар алтын-көмеш талый. Сугышны онытып, базларга төшеп, азык кием күтәреп чыгалар. Иван ғаскәренең ат караучылары, икмәк пешерүчеләре, сатучылар, хәтта яралылар да талау өчен Казан эченә бәреп кирделәр. Таланган әйберләрне үз станнарына илтеп куялар да, тагын таларга йөгерәләр. Татарлар исләренә килеп, бик каты һөҗүм итеп, талау белән мавыккан урысларны кыра башлады. Урыслар «Режут! Секут! Секут!» дип кычкыра-кычкыра капкалардан атылып чыктылар. Урыс ғаскәре каша шигенә иде. Иван үзе дә курка калды. Үз бүлегенең яртысын сугышка җибәрергә булды. 20 мең атлы, 10 мең җәяүле Казанга атылып кирде. Татарлар тагын шигенде. Ядигәр хан Арча ягыннан шигенеп, Таҗик чокыры янында сугыша иде. Аның янында якыннары казанлылар бар. Алар хан йортына шигенде. Хан йорты каланың иң биек урынында иде. Казанлылар шунда кирип тулды. Мәчетләр дә шул тауда, бишесе таштан иде. Җәмигъ мәчетендә Кылшариф хәзрәт вәгазь тота иде. Тышта кирмән эчендә орыш бара. Кайдадыр туптанмы, мылтыктанмы аталар. Җәмигъ мәчете шәкертләр белән шыгрым тулы булса да, тып-тын. Кылшариф хәзрәт нытык сөйли. Соңгы нытыгы, соңгы вәгазе. Әгъзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әссәламу алейкум. Шәкертләрем, бүген дәрес булмый. Сез бүген Дарелфөнүн шәкертләре түгел. Сез бүген яу ирләре. Барыгыз да яу киемнәрен киегез. Сөембикәбез үзен корбан итте. Яугирләребез кырылып бетте. Авыр туфраклары җиңел булсын. Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗигун. Мәскәү күз яшьләренә ышанмый. Ышанмый ул Мәскәү күз яшьләренә. Бары бер юл кала. Кылыч. Кылыч белән кергән кылычтан кишәр. Сөекле шәкертләрем, мин сезне кылыч тотып Мәскәү капкасына барырга өндәмәдем. Мәскәү үзе килде Казан капкасына. Мин сезне Өстүк, Муром калаларын таларга да өндәмәдем. Өстүк белән Муром үзе килде Казанга яу белән. Мин сезне җиһад өчен кылыч тотарга өйрәттем. Вакыт җитте, шәкертләрем. Коръәнне янга куеп, Коръәнне җанга алып, калкынырга форсат җитте. Капка төбендә дошман тора. Казан эче тулы кафирләр йөри. Кырым безгә ерак, ярдәм килмәс. Бүген Кырымның үз хәле хәл. Нугай килмәс. Анысы Мәскәү тарафдары.
башкорт та килмәс ярдәмгә. Арабызда Урал таулары. Чуаш ширмеш инде күптән Мәскәү ташлаган калҗаны кимерә. Кешебез дә аз, дарыбыз да юк, тупшыларыбыз да үлеп бетте. Кыршакны саттылар. Сөембикәбез корбан булды. Нишләмәк кирәк, шәкертләрем? Ләкин һәр берегезнең кулында икешәр кылыч бар. Кылыч сынса, бил хәнҗәрләр кынысыннан чыгар. Хәнҗәр сынса, тишегез, тырнакларыгыз, нәфрәтегез бар. Безгә бүген җиңү булмас. Җиңү булмасын белгән көенчә, ни өчен бикар һәлак булыйк яшьләй дип әйтүчеләр дә бар арагызда. Вак җаныгыз бәрабәренә куллыкмы сатып алырсыз, шәкертләр? Мурдар Камай Мирза кеби, Нәҗис Харис Мирза кеби, Мәскәү әншикләре Ширин Булат, Солтан Бәк кеби, Сасы Күзән Мөхәммәдиләр кеби, бер марҗа хатын Мәскәү артындагы 2 катлы бер йорт өчен кафир китикме? Син бүген вак җаныңны шулай итеп коткарырсың да, сине бәлки хатынша Шах Галине утырткан кебек, кнәз үз янына да утыртып сыйлар. Рәхәт яшәрсең, патша сине бугазлаганга кадәр. Бүген рәхәт кичкән нәҗис җаның җәһәннәмдә янганда, нигә мин дә Кул Шәрифкә ярып, кулыма 2 кылыч алып орышмадым икән кабих дошман илә, дип акыра-акыра үкенерсең. Шуны телиме кайберәүләр? Аллаһ исеме белән әйтәмен ки, андый кеше булса, китсен Иван ыстанына. Аңа юл ачык. Валлаһи димен ки, аңа кагылучы булмас. Аңа үпкәләүче дә булмас. Мин эштән генә уйлармын. Ничә еллар мин бу кешегә вәгазь сөйләдем. Вәгазем бикар, бифайда булган икән. Мөмин кабык астында мунафик, мөшрик, кафир, путпәрәст асраганмын икән дип сызланырмын. Бармы арагызда исән калмак истәгән берәүсе? Исән калып гасырлар буена кол булып яшәргә теләгәннәр бармы? Юк. Машалла. Балаларым, ашыгыз Коръәни Кәримне. Табыгыз Бәкара сүрәсенең 154-нче аятын. Дөрес, сез аны яттан беләсез. Вәлә тәқулу лимәй юқталу фи сәбилләһи әмвәтум әхәйяу. Ягъни, Аллаһ юлында үтерелгәннәргә мәйет димәгез. Алар үлми. Алар шәһид китеп, турдан-туры Аллаһ хузурына барачак. Без дә шәһидләр. Без изге сугышта, җиһадта, Аллаһ юлында шәһид китәчәкбез. Аллаһ әмер итеп, ичмасам берәрегез генә исән калып, иманын ташламаса, сөйләсен балаларына, оныкларына, сөйләсен турыннарына. Без сугышып, аяк үрә шәһид киттек. Әйе, җиңү безгә булмас. Дошман изге мәчетләребез өстенә хаш кадаклар. Дошман ата-бабаларыбызның баш сөякләреннән үзенә һәйкәл салыр. Салсыннар. Кабахәтлеккә дә, вәхшилеккә дә гыйбрәт һәйкәлләре кирәк. Казан каласыннан таш өстендә таш калмас. Әмма вәхшилек дәлиле, нәҗислекнең шаһиты буларак, каберләребез өстендә алар салган һәйкәлләр калыр. Ләкин безнең рухны, безнең җанны алар кимсетә алмас. Кимсенгәннәр чыдый алмаенча, шул хачларны, тәреләрне, шул дошман салган һәйкәлләрне шартлатырга, көлен күккә ашырырга теләр. Шартлатмагыз дошман һәйкәлләрен. Зинһар, шартлатмагыз. Без вәхшиләр түгел. Шартлатмагыз каберләребез өстенә салынган чиркәүләрне. Торсыннар алар вәхшилеккә мәдхия булып. Алар вәхшилеккә тере шаһидлар. Шартлатмагыз тере шаһидларны. Әмма сез исән калганнарыбыз, оныкларыбыз, шул чиркәүләрдән дә,
шул һәйкәлләрдән дә биегрәк, мәһәбәтрәк мәчетләр салдырыгыз. Без җимерүче халык түгел, без төзүче халык. Шуқынсыннар шунда чиркәүләренә кереп. Аларның үз дине, безнең үз динебез, әлхәмдүлилләh. Ләкум динекум вәлияддин. Рухыбызны җиңә алмагач, дошман әншикләре гайбәт тарата безнең падишаларыбыз турында. Сафа Гәрәй хан имеш сәрхуш булган. Сөембикә имеш фәлән төгән кылган икән. Шанмагыз сез нәҗисләрнең нәҗис сүзенә. Балаларым, тырыннарым, сезнең арада да булыр Мәскәүгә ярарга тырышып, динебезне сүгүче, хан падиша һәм тарихыбызны хурлаучы. Изге ханбикәбезне дә кимсетерлек лаф орушылар табылыр. Шанмагыз сез андый нәҗисләрнең нәҗис сүзләренә. Без шаһид аларның сафлыгына. Без шәһид Аллаһ юлында. Шул нәҗисләр Сөембикә Казанны сатты диләр. Мин шаһид Аллаһ каршысында. Сөембикә үзен корбан итте Аллаһ юлында. Калабызны, изге биналарны, ата-баба каберләрен саклап калыр өчен үзен корбан итте. Ышанмагыз ханбикәне каралтырга тырышучыларга. Аның исеме изге. Мәскәүдә оялап калыр өчен динен, ханбикәсен пычраткан Әбү Җаһилләр, Әбрәхалар сезнең арада да булмый калмас. Аң булыгыз, сак булыгыз. Каберләребез өстенә чиркәү салса да, сез шәһидләрнең, ханбикәләрнең рухын рәнҗеттермәгез. Бизат хирыс әдәмнәр вак җаннары өчен олуг җаннарны сатып көн күрә. Иле барның иблисе булыр. Казанны җимерерләр, яугирләребез кырылып бетәр. Ләкин узар заманнар, шушы урында, безнең кан кыйлган җиребездә, рухыбыз, манараларыбыз янә калкыр. Инанам ки, тырыннарым, менә шушы җирдә, без шәһид киткән урында, Кыл Шәрифнең рухы сезгә вәгазь укыр. Аллаһу әкбәр. Ирләр төркеме Аллаһу әкбәр кычкырып тышка атылды. Кыл Шәриф ике кылыч белән аларга иярде. Сугыш мәчетләр янына җиткән иде инде. Мәдрәсә мәчет гыламасы корал тотып сугышка чыкты. Абызлар, сәйетләр, муллалар, галимнәр һәм атаклы Кыл Шәриф мулла жан ашысы белән икешәр кылыч тотып урыштылар. Уйлары изге, үзләре изге, үлемнәре изге иде. Барысы да бу сугышта һәлак булдылар. Хан йортындагылар 1 сәгатьтән артык сугышты. Урамнар мәетләре белән тулды. Кан елга булып ага иде. Казан елгасы аша чыгып, урманга качып була, диде Ядигәр хан. Шул уй белән Алабуга капкасына килделәр. Татарлар 10 000 кеше иде. Андрей Курбский аларның юлын кисте. 150 кешесе белән ул капкадан чыкканнарны турап торды. Курбскийга ярдәмгә Иван 2 бүлек гаскәр җибәрде. Татарларның хәле тәмам мөшкил булды. Казан эше мәет белән тулды. Татарлар үз туганнары, дусларының мәетләре өстеннән йөрергә мәҗбүр иде. Ядигәр хан атаклы карашы Зәйнәш бәк һәм тагын бер якыны белән урыслар ягына чыкты. Алар урыс гаскәре ягына җитүгә татарлар ата башлады, янә кылычка тотынды. Алар уң кул гаскәр туктаган яктан дивардан сикереп, 3 уг арасы астка йөреп, Казан елгасын кичәргә булдылар. Елга бу урында сайрак иде. Курбский аларга һөҗүм итте. Атлы урыслар җәяүле татарларны тиз куып җитте. Сугыш, дөресрәге, суеш башланды. Курбский каты яраланды, аның аты йыгылды. Әмма аңа яңа ат биреп өлгерделәр. Ул сугыш кырын ташлап Ыстанга кайтып китте. Елга буе сазлык, урман кырлар, яланнар, татар мәетләре белән капланган иде.
хан сарайы артындагы шықырлар, Казан елгасының үсте тулы мәйетләр. Мәйетләр. 10,000 хатын, яшь кызлар, бүтін бизәнү әйберләрен тагып, иң яхшы киемнәрен киеп, хан сарайында тора иде. Дошманнар бу хатыннарның алтын көмешләрен алып, ябырылып мәсхәрә иттеләр. Бу сугыш дәвамында ире, хатыны, бала чагасы белән татарлар 150,000 кеше һәлак булды. Урыслар 60,000 шамасы кырылды. Иван хатын кызларны, балаларны исән калдырырга боерды. Эшкә яраклы корал тотарлык ирләрне үтерергә кушты. Һәр урыс кешесенә тоткыннар өләште. Иван урыс байрагы кадалган урынга тәре кактырып, аның урынына чиркәү салырга кушты. Беренче булып Иванны җиңүе белән Андрей Юрьевич котлады. Аннан боярлар, браздан Шах Гали килеп тәбрик итте. Иван: «Хан әйберләрен үземә китерегез. Башкаларын гаскәргә өләшегез», диде. Иван тиешле нәрсәләре арасында алтын көмеш әйберләр, затлы кылычлар, ханның тажы, үтәмеш манарадан йыгылганда серебряный алган карышкы, Казан ханлыгының ялаулары, байраклары, шәһәр туплары бар иде. Иван Казанны карап йөрмәкче булды. Ләкин шәһәр урамнары мәйетләре белән тулы иде. Ул Нургали капкасыннан хан йортына чаклы зур урамны мәйетләрдән арчырга боерды. Иван шәһәргә шушы урам буйлап керде. Иван алдыннан боярлар, Андрей Протопоп, Владимир Андреевич, Шах Гали йөреп китте. Протопопның кулында хаш иде. Иван хан йортына керде. Тәхеткә утырып, куанычыннан жылый башлады. Хаш хан йортына кадалгач, Иван: «И хөрмәтле Христос, шул чаклы мөгъҗиза күрсәткәнең, караңгы һәм әшәке урынны яктыртканың өчен сиңа мең рәхмәтләр яусын. Мөхәммәд һәм аның аздыручылары урынына үзеңнең тергезүче хашыңны, мөгъҗизаи тәреңне без гөнаһлыларга күрсәттең. Бу алласыз ят халыкны үзләренең падишаһлары илә 1 сәгать эчендә юк иткәнлегең өчен сиңа алда да шөкранә кылырбыз», диде. Иван Казаннан чыкканда Сөембикә китапханәсе дөрләп яна иде. Патша Тукташка кайтты. Чиркәүгә кереп, тагын жылый-жылый шукына башлады. Аннан гаскәр алдында сугышчыларга рәхмәт әйтте. Бүләкләр багышлаячагын белдерде. Яралы башлыкларның күңелен күрде. Сөенче алырга Даниялу Юрьевичны Мәскәүгә җибәрде. Мәчетләрне җимереп, ул урыннарга чиркәүләр салдырырга боерды. Сөембикә манарасыннан башка бер генә бинада исән калмасын. Казанда татарның исе дә булмасын. Камай Мирза белән Яушбәктән башка бөтенесен суярга, асарга. Тирә-якны буйсындырып, ясак түләттерергә кушып, җиңүче патша гаскәрләр җибәрде. Бик күп кешеләр килеп, Иванга баш ора башлады. Арча бәкләре, Шимай, кыбышлар ярлыкка усырады. Икенче көнне бүтән урыс гаскәре кулга алынган 8 яшьтән узган бүтән ир балаларны, бәкләрне, мирзаларны, муллаларны, карашураларны асу, башларын шабу белән мәшгуль булды. Казан капкасы 2 кат дар агачы белән уратылып, бик күп батырларның мәете 3 көн шунда асылынып торды. Эшкә хан капка янындагы 100 бүкәндә татарларның башын чаптылар. Кан уеп бетәргә өлгермичә, хан күчәсеннән Мунча урамына, аннан булакка, булактан Казан елгасына акты. Явыз Иван тамаша ясаганда, Бояр Горбатыйны дәшеп: «Кылшәриф мулла, Мөхәммәдияр остаз, Булат бәк ширин, Гәүһәр шат бикә, Ходайкыл угланнарның да башын чаптыр», диде. «Иван Васильевич», диде Горбатый, «Кылшәриф мулланың гәүдәсен күтәреп йөртерлек түгел иде. Ул үз мәчете ишек алдында туракланган иде. Мөхәммәдиярның мәете арча кырында табылды. Ә Булат бәк, Ходайкыл, Гәүһәр шат бикә, синең дусларың». Иван әйтте:
ул дусларның бездән ераграк булуы хәерлерәк. Горбатый аңлады. Ходайкыл угланны тиз тоттылар. Ул әсир төшкән углы Карамыш угланны үлемнән коткарырга тырышып йөри иде. Карамыш батырның куллары кайырып бәйләнгән. 4 кешенең башын чапканнан соң чират аныкы иде. Углым, диде Ходайкыл. Иванга хезмәт итәр булсаң, сине калдыртачакмын. Карамыш батыр атасына туры бакты да әйтте. Синнән туганчы, эттән туган булсамчы, диде. Һәм нык атлап бүкәнгә таба китте. Бүкән бушаган иде инде. Шул чагында 4 урыс Ходайкылны бөтереп алып, кулларын кайрып бәйләделәр дә, угылы артыннан ук башын бүкәнгә салдылар. Батыр бала каны белән сатлык ата каны бергә укмашып җиргә акты. Шушы тамашалардан соң затлы бәкләр, чибәр тутайлар һәм авыллардан әсир алынган хатын-кызларны 100 000 санында Мәскәүгә озаткач, Андрей Горбатый Петр Серебряныйны Казанга башлык итеп куйгач, Иван Казаннан китеп барды. Көймәгә утырып зиягә барышлый князь Воротынский Иванга дәште. Бөек князь, Русиянең улуг патшасы һәм бөтен Болгар әмире Иван Васильевич, аркагызга борылыгыз. Хәзер бик яхшы тамаша булыр, диде. Иван Казан ягына борылды. Аның күзенә китек манаралы кызыл бина чалынды. Сөембикә манарасы иде ул. Аннан соң Казанның иң биек манарасы Илекмән күренде. Ул да булмады, манаралардан бик күп үләксә козгыннары белән Каракош дәррәү күтәрелде. Тик торганда Илекмән манарасы тын гына чүкте. Аның нигезеннән тузан таш бөркелде. Кот-тышкыч шартлау күкләренә күкрәтте. Илекмән урынында тузан бүреге генә калды. Буйрыгыгыз үтәлә башлады, диде князь Воротынский. Иван дәшмәде. Бираздан соң үләксә кызгыны, Каракош вә каргалар янә килеп үз эшләренә тотындылар. Казан тирәли асылынып торучы бихисап күп татар мәетләренең күзләрен чукый торганнардыр алар мөгаен. Сөембикәнең соңгы көннәре. Мәскәүнең андый да олы бәйрәм күргәне юк иде әле. Татарларның җиңелүе, Казанның соңгы кирпеченә хәтле җимерелүе, 8 яшьтән өстә булган татар уланнарының астырылуы, кистерелүе, Казанның соңгы ханы Ядигәр Мөхәммәднең үз теләге белән әсир төшүе, бәкләр, мирзаларның хатыннарын, кызларын, 100 меңләп ирне әсир итеп Мәскәүгә алып кайтачакларын ишеткәч, Мәскәү халкы ай буе бәйрәм итте. Шатлык шул кадәр олы иде ки, Казан туфрагында күмелеп калган урысларның аналары, хатыннары, туганнары да сөйнә-сөйнә бии, ашы ишә иде. Бу хәбәр Сөембикәгә дә килеп иреште. Бүген ул төшендә Каракошның үз манарасы очына кунганын күргән иде. Казан явыннан кайткач, Иван 3 көн, 3 төн эшеп, ял итеп алганнан соң җиңүчеләрне бүләкләү бәйрәме ясады. Чапкыннар шәһәр буйлатып, ил буйлатып хәбәр салды. Мәскәүнең мәркәзи мәйданында олы тамаша булачак. Бөек князь бөтен Русиянең һәм Казан Булгарның улуг патшасы Иван Васильевич мәйданга килгән һәр кешене бушлай ашата, бушлай эшертәчәк. Баш каш калкулыгында, ягъни лобное местода Казанның соңгы ханнары Үтәмеш Гәрәй, Ядигәр Мөхәммәд һәм мәшһүр Баһадир Кыршак угылан һәм бәгъзе татарларның башлары чабылачак. Тамашадан коры калмагыз. Мәскәүнең мәркәзи мәйданына ашыгыгыз.
Патша һәм якыннары, илчеләр, Казан сугышы батырлары, боярлар һәм дин әһелләре уртадагы калку урынга урнашты. Каршы якта кара халык, һөнәрчеләр. Баш-каш калкулыгына җаллат вә аның ярдәмчеләре баскан. Тамашачылар арасында пешкән кайнар ризыклар, кайнар эчемлекләр вә исерткечләр таратып йөрүчеләр кайнаша. Беренче кар яуган көн итеп, һәр кем җылырак киенгән. Патша Иван Васильевич бу тамашага Сөембикәне дә алып килергә боерган иде. Сөембикәне абруйлылар сафына, хатыннар арасына утыртып, арка ягына 4 сакчы килеп басты. Аның йөзендә бер кәвеш иде. Бикәне таш кирмәннән мәйданга алып чыгуга халык арасында пышылдашу башланды. Сөембика, царица Басурманская дип телдән телгә, колактан колакка хәбәр китте. Чит ил сәүдәгәрләре, илчеләр аяк үрә басты. Аларга карап тамашачылар да аякланды. Спас манарасы янындагы күтәрәмгә урнашкан мутрипчылар Сөембикәгә чит ят көй уйный башладылар. Шатлык көе. Сөембикә өчен бу кара кайгы көе иде. Күп кеше Иван патша бөек җиңү бәйрәменә куанып килде дип бик каты ялгышты. Шатланмый иде патша. Күптәнге хыялы Казанны сытып, татарның тамырын корытып кайтса да, ул ни өчендер куанмады, хәтта елмаймады да. Ул үзенең ике уе белән мәшгуль иде. Татарның иң усал батырларының башын чабуда аңа кызык түгел иде хәзер. Кыршак батыр башы өчен ниләр генә вәгъдә итмәде ул. Әнә, Кыршак гәрипнең башы хәзер чабылачак. Барыбер куаныч юк. Казанны алгач, ул канлы баш чабышларны, әдәм асуларны күп күрде. Монда да нәкъ шул тамаша булачак. Баш-каш ялгашыннан татар каны Мәскәү елгасына агачак. Юк, ул түгел иде Иванның уе. Күпме әсир татар бүген шукынырга риза булыр. Чит ил сәүдәгәрләре, илчеләр алдында берсе дә шукынмаса, җир тишегенә кер дә кит. Бу эш башка илләрне дә аңа каршы кытыртачак иде. Татар күпләп шукынса, менә шунда булыр бөек җиңү. Ике хан да үлемне сайлармы, әллә тәренеме? Кыршак угылан мөселман килеш үләрме, әллә шукынырмы? Әле аңа 48 генә яшь. Кыршак угыланны күргәч, Сөембикә нишләр? Ире Сафа Гәрәй хан үлгәч, Сөембикә имеш, Кыршак угыланны сөйгелесе итеп тоткан. Халык арасындагы сүз хак булса, тоткын бикә түзмәс, сикереп торыр, кычкырыр. Әгәр бу сүз Гәүһәр шат бикә гайбәте генә икән, ханша кузгалмаячак. Бер бояр күтәртмәгә басып, куәтле аваз белән мәйданга кычкырды. Мутрипчылар туктады. Бөек князь, бөтен Русиянең вә Казан Булгарның улуг падишасы, татарларны җиңүче каһарман Иван Васильевич! Мәйдан гөрләп, ура кычкырды. Озак кычкырдылар. Һавага меңнәрчә бүрекләр очты. Хәбәрче бояр дәвам итте. Мәскәүнең улы боярлары! Казан сугышы батырлары! Мәйдан тагын алкыш кычкырды. Хәбәрче бояр берәмләп Казан сугышында аеруча батыр сугышкан воеводалар, боярлар, баскынчыларның исемнәрен атады. Батырлар Спас капкасыннан чыгып, патша каршысына йөри башлады. Иван алдан әзерләп куелган бүләкләрне һәр кешегә тапшырып, кочаклап 3 тапкыр үпте. Бүләкләр арасында Казаннан кайткан яхшы атлар, кыйммәтле кылычлар, хәнҗәрләр, алтын-көмеш балдаклар, туннар, шигүле итекләр бар да бар иде. Бүләкләү тәмам булгач, игъланчы бояр тагын аваз салды. Иләнмәгән бояр балалары, сугыш батырлары, воеводалар, мужиклар, мәйдан буйлап сафка тезелегез, диде. Спас капкасыннан чыгып, бихисап күп сугышчылар, бүләкләнүчеләр белән бер сафка басты. Хәбәрче янә кычкырды. Казан бәкләренең, мирзаларының, кызларын, хатыннарын чыгарыгыз. Мәйданга әсир алынган бикәләр, тутайларны бер-бер артлы тезеп алып чыктылар. Бөек князь вә улуг патша Иван Васильевич
һәр яшь боярга, һәр воеводага, һәр мужикка хатынлыкка татарның берәр затлы кызын бүләк итә. Алыгыз! Мутрипчылар каты кышкыртып дәртле көй уйный башлады. Яшь боярлар үзләренә тигән кызларны, яшь бикәчләрне мәйданнан алып чыгып китте. Сарай гүзәлләре тапшырылып беткәч, арча, кырайыш бистәсе, биш балта, әмәт бикәләрен, кызларын өләшү булды. Патшабыз Иван Васильевич әйтәдер: «Үрчегез!» дип. Татар хатыннарын шуқындырып, өйләнегез, һәр урыс тамырында татар каны агарга тиеш. Ислам дөньясын татар канлы урыс җиңәргә тиеш. Алла шулай куша. Бу көнне мәйданнан чыккач, әсир хатын-кызларны Мәскәү елгасына бузлы суга куып керттеләр. Бик күп кызлар кире чыкмады. Ихтыярый батып үлде. Шуқындыра башлагач, бик күп кызлар акылдан язды. Яшь боярларны хатынлы иткәч, иң кызык тамаша башланды. Һәр татар әсирен ике кулы артка кайрылып бәйләнгән сүрәттә баш каш өстенә менгезеп сорадылар. «Син үз теләгең белән шуқынырга ризамы?» диделәр. «Шуқынасың икән, исән каласың. Патшабыз сине азат итеп, бояр ясый, йорт бирә, хатын бирә. Шуқынмасаң, башың шабыла». Сөембикә куырылып килде. Сакчылар да сагайды. Иң беренче батыр баш каш күтәртмәсенә калыкты. Бу бар булсын баһадир иде. «Мин үз динемдә шәһид китәм», диде гарип батыр. Беренче баш җиргә тәгәрәде. Беренче кешенең каны шаулап ялгашка акты. Мәйдан тынып калды. Бу татарның батырлыгына, үз диненнән чыкмауына, сатылуга караганда үлемне сайлап алуына сокланамы халык? Әллә шаулап аккан кан күргәч, сулышы кысылдымы мәйданның? Бик күп батыр үз диненнән язмаенча, саф мөселман килеш башын бүкәнгә салды. Сөембикә төп-төз утырган килеш, һәр батырга карап, үз алдына кыска-кыска дуга укыды. «Урының җәннәттә булсын. Илаһым, ярлыка тугры кылларыңны. И Тәңрем!» «Казанның соңгы ханы Ядигәр Мөхәммәд!» диде хәбәрче. Мәйдан әллә сокланудан, әллә терек хан күрү шатлыгыннан, әллә мөселман татар халкына нәфрәтеннән улап, үкереп, сызгырып ду купты. «Әсир хан Ядигәр!» диде хәбәрче бояр. «Әйт соңгы сүзеңне. Шуқынырга разый булсаң, бөек патшабыз Иван Васильевич сине исән калдырачак. Шуқынганың соңында сиңа бояр дәрәҗәсе бирәчәк. Һәм сине Мәскәүнең иң атаклы кенәзенең иң шибәр кызы Мария Кутузовага өйләндерәчәк. Һәм үзеңә гаскәр вә бөтен керемнәре белән Серпухов каласын туеңа бүләк итәчәк. Шуқынмасаң, башыңны түмәргә сал». Мәйдан җавап көтеп тагын тынып калды. Бөтен әдәмнең күзе Ядигәр ханга төбәлгән иде. Ядигәр хан патша ягына карап: «Мин шуқынам», диде. Һавага тагын бүрекләр очты. Мутрипчылар беренче булып шуқынырга риза булган Ядигәр Мөхәммәд хан хөрмәтенә дәртле алкыш уйный башлады. Ядигәр хан Иван каршына килеп тезләнде. Иван аны үз янына утыртты. Куй көтүе баш тәкәгә ияреп упкынга, ташкынга ташланып һәлак булганы кебек, Ядигәрдән соң берничә татар шуқынырга ризалык әйтте. Баш тәкәнең мие әйләнчек булса, көтүнең эше харап, дип уйлады Сөембикә. Шуннан соң яшәү бәрабәренә шуқынырга ризалашучылар күбәя барып, чират Үтәмеш Гәрәй ханга җитте. «Сафа Гәрәй хан угылы Үтәмеш Гәрәй хан, соңгы сүзең!»
Иван күз кырые белән генә Сөембикәгә бакты. Мәйдан сүз көтә иде. Сөембикә дә көтә. Үтәмеш Гәрәй хан тәгәрәгән башларга, башсыз гәүдәләргә карап дөньясын оныткан иде. Әле яңа гына аның белән сөйләшеп торган батырларның башы кан эчендә ята. Ярым ачык, тонган күзләре куркыныч карыйлар. Әнә, мәйданнан мәетләр, кеше башлары төягән арбалар чыгып бара. Кая алып баралар аларны? Хәбәрче бояр үтәмешкә җиңелчә генә сак кына кагылып, "Мәйдан көтә", диде. Үтәмеш Гәрәй хан шак ишетелерлек итеп, "Мин риза", диде. "Мәйдан ишетмәде, хан кычкырып әйтсен", диде бояр. Хан, "Мин чукынырга риза", диде дә кычкырып җылый башлады. Шулай җылаган килеш, алкышлар тавышы астында Үтәмеш Гәрәй ханны култыклап алып килделәр дә Иван янына терәп утырттылар. Иван баланың аркасыннан сөеп куйды. Мәйдан явыз, рәхимсез, дәһшәтле Иванның бу миһрибанлыгын, бала җанлылыгын хаулап хуплады. Үтәмеш бичара Сөембикәгә тартылып, "Анакай", дигән иде, Иван аның игътибарын алып, кесәсеннән сөяк саплы пәке чыгарып тоттырды. Үтәмеш җылаудан туктады, мышык-мышык сулкылдап, ят пәкене җентекләп карый башлады. Сөембикә селкенмәде дә. Баласы тавышына да борылып карамады. Ул арада башкаш калкулыгына алып гәүдәле бер батырны менгезделәр. Батырның уң аягы йөрми иде. Ул култык таякларына таянып, азапланып, бүкән янына килеп басты. Үтәмеш Гәрәй хан пәкесеннән аерылып, түмәр ягына баккан иде, үзе дә сизмәстән, "Кыршак углан батыр!" Хәбәрче бояр да бөрыштан игълан итте. "Сөембикә ханшаның жан сакчысы, гаскәр башлыгы, баһадир Кыршак углан!" Кыршак углан артында үз чиратын көтеп торучы 30лап татар калган иде. Як-якларда ирекле әсирләр сыйфатында аларның хатыннары, балалары күренә. Сөембикә барысын да күрде, барысын да таныды. Үлем яки чукындыру көтеп торучы бу 30 тоткынның күбесе Кыршак углан җегетләре иде. Ирекле әсирләр арасында аларның якыннары, хатыннары, балалары утыра. Әсир күтәртмәгә менгәч кенә тамашачыга пәйда була. Сөембикә кебек бу хатыннар да Кыршак белән киткән ирләрнең бөтенесендә алабуга кишүендә һәлак булган дип уйлый иде. 3нче көнгә хәтле Сөембикә дә нәкъ шулай уйлады. Кичә зинданда утырганда сакчылар йомыш белән чыккан арада тәрәзәдән угышып кирип, имән ишеккә кадалды. Ук сабына юка кәгазь уралган иде. Ул тиз генә кәгазьне сүтеп, укны тәрәзә аша тышка ыргытты. Кәгазьдә Казанның харап булуы да, Кыршак угланның исән булуы да, берсе көнгә мәркәзи мәйданда башы чабылачагы да, Үтәмешне дә шунда алып барачаклары да, Сөембикәнең инесе Әкрәм Галинең үзен Казан ханы дип игълан кылып, тәхет истәп яуга җыенганы да язылган иде. Язу Нәргатайныкы иде. Укны тәрәзәгә кем атканын Сөембикә белә алмады. Бу хәбәрләрне Нәргатай каян белгәндер? Ихтимал, Үтәмешнең көчеге табылды әле һаман шүрәкәй ташый торгандыр. Сөембикә хатны шәйнәп сагыз дәрәҗәсенә җиткезгәч, тәрәзә рәшәткәсе аша ыргытты. Хаттагы хәбәрләр аңа нык тәэсир итте. Ул аптырап сәкегә утырды. Сакчылар кергәнне дә сизмәде. Үз уйларының мөхитендә кала бирде. Кыршак угланның исән-сау булуы куаныч, Әкрәм Галинең яу әзерләве олы юаныч. Әмма Кыршакның исән булуыннан ни дә, Әкрәм Галинең соңга калган явыннан ни? Татар акылы төштән соң шул. Кыршак белән Үтәмешнең җәза мәйданында чабылачаклары кара кайгы булып, аның йөрәгенә кирип утырды. Ул ни кушсалар, шуны үтәргә әзер сыман, айнымаслык тирән кайгыда иде. Бер өмет тә калмады. Мәйданга тамаша карарга да аны шул хәлендә алып килделәр. Кыршак углан!
диде Сөембикә, һич хәрәкәтсез. Баһадир ир, Кышшак угылан. Таргын Мирза угылы, Кылынтай. Сакчылар як-яктагы хатыннар Сөембикәгә бакты. Иван диккәтеннән дә Сөембикәнең үз-үзен тотышы читтә калмады. Сөембикә үз алдына сөйләнә иде. Мәхәббәт батыр, Кышшак угылан Кылынтай. Мәхәббәт батыр. Мәхәббәт батыр. Мәхәббәт. Хәбәрче бояр яна әйтте. Кышшак угылан, шукынсаң, Иван патша хатыныңны, балаларыңны үзеңә кайтара. Алар Мәскәүдә. Кышшак угылан хатыны, балалары турында ишеткәч, як-якка караңгылап алды. Дөрес әйтәме бояр, хатыны, балалары Нугай яки Кырымга качып өлгерә алмады микәнни? Түмәр куелган калкулык янына Кышшакның хатынын, берсеннән берсе карарак, матуррак ике үсмер улланны китереп бастырдылар. Кышшак шак сизелерлек итеп хатыны ягына авышып куйды. Яшен мизгелендә генә Кышшак зиһенендә Кабан күлендәге бәке янында көянтәсенең ике очына ике каз аскан гүзәл кыз сүрәте кабынып алды. Ул сүрәт сүнде дә аның күз алдына йончылган, 10 елга картайган хатын килеп басты. Атай, атакай, син исәнме? Дип, ике улан таш диварга үрелде. Атай, сине батып үлгән диделәр иш. Атасы, Кылынтай, диде Бикә. Анасы, уланнарым, диде Кышшак угылан. Ул балаларын кышарга диптер ахрысы баскычка таба ыргылды, ләкин 2-3 адым атларга да өлгермәде, абынып егылды. Култык таягы бер якка очып барып төште. Аннары күтәрелде дә титаклый-титаклый күтәртмә кырыена ябышкан 4 кулга маңгайын урды. Ул арада Бикә дә халыкны йырып күтәртмә янына килеп басты һәм үзен үзе белештермичә күз яшьләренә тыгылып, «Син исәнмени, бәгырем?» диде. «Исән, исән», диде Кышшак угылан. «Яңадан үләр өчен исән, бәгырләрем». «Атасы», диде Бикә, «син исән калсаң да, калмасаң да, безне ирексезләп шукындырачаклар. Әллә дим, атасы?» Кышшакның карашында зәһәр усаллык кабынды. Ул, җегет булып килүче улларының ялварулы күзләренә бер мәл текәлеп карап торды да, кинәт кенә балаларының кулларын этеп җибәреп, түмәр янына килеп басты. «Мин үз динемдә шәһид китәм», диде. Хәбәрче бояр җаллатка ишарә ясаган иде, бер мәлдә әллә ни булып алды. Кышшак угылан әллә каян җиңеннәнме, култык астыннанмы сорнай тартып чыгарды. Якын тирәдәге мылтыкчылар, кылыччылар, балтачылар сорнайны табанча, хәнҗәр диптер ахрысы тиз генә коралларын тоткынга төбәделәр. «Соңгы уйнавым», диде Кышшак. Ул сорнайын өскә күтәрде. Сакчылар иркен сулап үз хәлләренә кайтты. «Соңгы сүзем. Бөек князь Иванга минем сүзем юк», дип башлады батыр. «Сезгә, чит ил сәүдәгәрләренә, илчеләргә ошбу лафым. Литва, Төрек, Алмания вә Франк мәмләкәтләренең мөхтәрәм вәкилләре. Ишетегез, хәтерегезгә салыгыз. Сез гөнаһсыз адәмнәрнең башын кисү тамашасын багып истирахат кыйласыз. Татарларның башы тәгәрәгәнгә куанып, үз башыгызны кашыйсыз. Инсан тарихында булмаган вахшилек кылды Иван. Дәүләтле мәмләкәтне тамырыннан җимерде. Кыл итәргә мөмкин, ясак салырга мөмкин. Әмма телне, динне, дәүләтне корыту бер генә калыпка да сыймый.
Килер заман, Мәскәү сезнең илләр белән дә шулай эш кыйлачак. Ул чагында сезнең башлар очканда, минем рухым шаркылдап көләчәк. Кем бар арагызда? Кемнәр исән кала? Хәбәр бирегез илләргә, сөйләгез буыннан буынга. Татарлар арасында балта астында да динен сатмаганнар бар. Һәм булачак әле. Амин. Сөйләрбез, кызчак углан, диде Сөембикә. Шул мәлдә үк тоткын батыр озын тын алып Сорнайына үрде. Янмас кыз көйе татар каны белән капланган мәйданга җәелде. Көйме әсәрләндерде мәйдан халкын, әллә үлеме алдыннан бу татарга соңгы теләген үтәргә ирек куелуымы әсәрләндерде. Гавам йотылып Сорнай тавышын тыңлады. Гаҗәеп имәнгеч тавыш иде бу. Матур, җылы киенеп, кызык карарга килгән христианнар да, үлем көтеп торучы әсирләр дә селкенми. Ширкәүләргә, каравыл манараларына, йортларга бәрелеп, янмас кыз көйе үлем түмәреннән аска тәгәрәгән ашык күзле башларга, оеп өлгергән кан өстенә, Мәскәү елгасына таралды. Көй кинәт өзелде. Сорнай каядыр тәгәрәде. Кызчак бүкәнгә шабылган балтаны алып, баш җаллатның маңгайына урды. Аннан җаллат ярдәмчеләренең берсен урталай изде. Ул арада әсирләр кайчан бугау бауларын кисеп өлгергәннәр, сакчыларның хәнҗәр, кылыч, мылтыкларын тартып алып хәтәр орыша башладылар. Китте буталыш, китте акырыш, китте чыршу. Халык берсен-берсе таптап каша. Хәбәрче бояр кемгәдер акырды, бик күп гаскәр өйрелеш ягына таба йөгерде. Кызчак! Дип кычкырды Сөембикә һәм соңгы көчен җыеп аяк үрә басты. Ул ике кулын орышучылар ягына сузды. Кызчак! Бираздан эш бетте. Кызчак угланда соңгы батырлар да җәрәхәт алып ташка егылган иде. Әмма алар үзләре белән 50ләп урысны да теге дөньяга алып киттеләр. Ләхстан короленең илчесе янындагыларга әйтте. Татарлар сугышып үлде, диде. Бу сүз үлгән әсирләрне мактау да, аларны хурлау да түгел иде. Булай гына, эш бетте, кайтырга вакыт дигәнне аңлата иде ахрысы. Хәбәрче бояр канлы бәйрәмне тәмамлады. Халык таралып бетмәгән иде әле. Мәйетләр өстендә кызгыннар көтүе бетерелә башлады. Сөембикә Спас манарасы өстендәге хашка кара кыш кунганын күрде. Туганнан бирле аны эзәрлекләүче шул бер кара кышмы ул? Әллә монда Мәскәүнең үз кара кышы бармы? Дип уйлады Бикә. Сөембикәне турыдан-туры Иванның истирахат ханәсенә алып киттеләр. Беренче атна узгач, Кылбикәне балчык бистәсендәге йортка китереп ташладылар. Бикә аңсыз иде. Аның кыяфәтенә карап, ахирәтләре калтыранып куйды. Бикәне танырлык түгел иде. Түзәлгән яралары янында шәйнәлеп шиләнеп биткәннәре теш эзләре иде. Тән җәрәхәтләренә ябышкан күлмәкне куптарып булмый. Беләк бутларының күгәрмәгән бер генә җире дә юк. Нәргатай бикәсен кирфек төбеннән генә таныды. Кирфекләре генә исән иде аның. Кашларын ирексезләп йолыкканнармы, әллә пычак белән тунап алганнармы, каш урынында күгелҗем коңгырт җәрәхәт кенә торып калган иде. Күкрәкләре шәйнәлгәнме, киселгәнме, аңларлык түгел иде. 3 тәүлек буе Нәргатай җансыз гәүдәне башта су белән шылатып, әледән-әле юеш чүпрәкләрне алыштырып, кутырлы коры иреннәренә су тигезә-тигезә саклады. 4нче тәүлектә Сөембикә ыңгырашып алды. Нәргатай сөт соратып, Бикәнең һәр җәрәхәтенә сөт сөртә торды. Сөттә җибегән күлмәк кисәкләрен сак кына тәннән кубарды. Ниһаять, Сөембикә күзен ачты. Үлем качты. Вакыт табиб. Бикә әкренләп сауыга башлады.
Йокы аралашмы, аңсыз шакта саташу идеме бу, әллә төшендә идеме, Сөембикә ниндидер ят тавышлар ишетте. «Броско ты с ней возиться!» диде кемдер. Бу сүзне татар хатыны әйтте бугай. «Айда, лакать будем!» диде икенчесе. Өченчесе тегеләрне татарча ачуланды. «Таш бәгырьләр икәнсез! Китегез, нәҗесләр, кит!» диде. Аннан соң ирләр кычкырып көлде. Исерекләр жыр башлады. Кемнәр иде алар? Соңрак Нәргәтай аңа барысын да сөйләде. Сөембикә белән Үтәмешне алып киткән көннән башлап бу йорт ачык икән. Сакчылар беренче кичне үк бөтен ахирәтләрне көчләп, бутарлап бетергәннәр. Шуннан бирле бу йорт түзем өйе дип атала ди. Ягъни һәр ир кирип, кайсы ахирәт белән уйныйсы килсә, шуның белән күңел ачып чыга ала икән. Бу Иванның кушуы буенча эшләнгән ди. Димәк, зинахана икән бу. Сөембикә харомда түгел, хәрәм йортында ята икән. Бераз аяклангач, ул Үтәмешкә хат язды. Ләкин хатны кире китерделәр. Хат китергән йомышчы татар әйтте. Үтәмеш исемле кеше Кремльдә юк. Синең угылың Александр атлы. Александр Саввич. Сөембикәнең кулы ул исемне язарга теләмәде. Хатны Нәргәтай язды. Бер-ике атнадан соң тантаналы бер вакыйга ясап, Балчык бистәсенә атлы төркем килде. Төркем башында Үтәмеш гәрәй иде. Төркем йорт каршында туктады. Капка астыннан табылдык атылып чыкты да, өрә-өрә кире кирип китте. Үтәмешнең иптәшләре үзе кебек 8-9 яшьләрендәге бояр балалары иде. Яшь боярлар иярләреннән җиргә кыйылдылар да ишек алдына уздылар. Нәргәтай Үтәмешне бакчага анасы янына алып керде. Кылбикә бакча уртасындагы хәнәкәдә өстәл янында утырып тора иде. Сөембикә угылын танымады. Сабыйны алтын укалы киемгә төргәннәр. Атының дирбиясе дә патшаныкы кебек. Сул ян башында кыйммәтле кылыч, пустау кәмәрендә табанча. Бала да анасын танымады. Үтәмеш карашы белән эзләнә башлаган иде, Нәргәтай әйтте. «Анаң менә шул булыр, Үтәмеш», диде. «Улым, кылыным», диде бикә. Үтәмеш аптырап торды. Анасын тавышыннан, киеменнән таныдымы, әллә күз карашыннан төсмерләдеме, калтыравык тавыш белән әйтте. «Анакай, бу синме?» диде. «Балакаем, кылынкаем, Үтәмешем», диде бикә. Ул елмайырга теләде, әмма битендәге җөйләр тартылып елмайырга ирек бирмәде. Соңра бикәнең күңеле тулды. Шул ук җөйләр, җәрәхәтләр җыларга да ирек бирмәде. Ул күңеле җаны белән җылый, йөзе күзе белән җылый алмый иде. Сабый күңелендә кызганудан битәр ятсыну, җирәнү билгеләре чагылып узды. Сабые йөзенә карап бикә үз хәлен бик яхшы аңлады. Тиз генә битенә тастарын төшерде. Җылаудан кинәт туктап, ана: «Кил, кылынчагым», дигән иде, Үтәмеш баскан урыныннан арткарак чигенде. Ананың өстенә чиләкләп бозлы су куйган кебек булды. «Үтәмеш, балам!» диде бикә үзәкләрне өзгеч ялварулы тавыш белән. «Мин хәзер Үтәмеш түгел», диде улы. «Мин Александр. Извольте, Александр Саввич Киреев». Үтәмеш муенындагы алтын хачны анасына күрсәтте. Сөембикәнең тәне дә, жаны да күп кыен күрде. Ике ирен дә үтерделәр, үзен куллыкка саттылар, казанын, гөл бакчаларын җимерделәр. Иван Явыз башта үзе изеп, аннары аны этләргә ташлады. Әмма угылы Үтәмеш Гәрәй хан урынында тәре таккан христиан Александр басып торганын күргәч, аңлады. Соңгы сеңгердә өзелгән икән. Ләкин ул сабырлыгын җыйды. Төз утырып калырга да,
көч тапты. Хәтта каршысындагы кафир малайына сөйеп карарлык хәл алды. Минем өчен син үтәмеш, диде. Синең янга кабат килмәм, диде Александр. Кенәз кушмый. Бу яман йорт. Патша миңа яхшы мөгамәләдә. Мине баяр итте. Ул һәр вакыт миңа сын мой, ди. Ул мине гел үзе белән рядом утырта. Ул мине патша итәм, ди. Анакай, христианнар да кеше икән. Знаешь, мине Чудов монастырында чукындырдылар. Хәзер минем 3 атам бар. Митрополит Макарий, минем чукындырушы атам. Ә булай атам Сава Крутицкий, улы боярин. Бу атайым мине Сафаевич дими. Саввич ди. Шундый кызык. Бөек кенәз 3нче атам. Үтәмеш сөйләгәндә кылычын әледән-әле кынысыннан чыгарып уйный, я билбавына кыстырган табанчасының шакмасын бер киереп, бер ябып куя. Бу киемнәр, бу ясану аңа бик тә ошый иде. Шул чак шүплектә иснәнеп йөрүче табылдык өрә башлады. Ул бакча коймасы өстеннән карап торучы бояр балаларына өрә икән. Үтәмеш тиз генә табанчасын алып, эткә атты. Каты шартлаудан Сөембикә белән Нәргатай йыгылып китә яздылар. Табылдык бишара йөрәк өзгеч чинап, өй алды астына кереп, бәргәләнә-бәргәләнә жан бирде. Үтәмеш! Дип кычкырды ана. Ни кылдың син? Молодец, Саша! Дип кычкырды бояр балалары. Сөембикә сабыр гына эчке ашыну иле әйтте. Син Иван кебек рәхимсез икәнсең, диде. Патшага алай әйтмә, диде Александр. Сөембикә тәнендә хәлсезлек сизде. Нәргатай аңа шәй ясап бирде. Бераз тын алгач, ана артык тыныч сабыр тавыш белән улына дәште. Синең атаң Сафа Гәрәй хан дөньяга мәшһүр баһадир иде. Аны синең бүгенге атаң Иван үтертте. Синең тәхетең Аллаһ Тәгалә кодрәте илә бирелгән Казан йорты. Иван аны харап кылды. Илең ирләрен ул суйды. Балаларын көчләп шукындырды. Син хан. Син үзең хаким кеше. Анакайыңны мәсхәрә кылган дәҗҗалнымы син үзеңә ата иттең? Кайт, балам. Үз динеңә кайт. Юкса син мәңге тәмухта янашаксың. Сөембикә кыза барып сөйләде. Аның сүзен куәтләп, Нәргатай да бикәсенең нинди җәза золым күргәннәрен җылый-җылый тулгады. Үтәмеш, анасы Сөембикәнең бу хәлгә төшүенә шушы данлы йорт мажаралары гына сәбәпче дип уйлый икән. Аңа боярлар шулай аңлатканнар. Хатыннар сөйләгәннәргә Үтәмеш ышана башлады. Ул йомшый төште. Ышанма, диде Нәргатай. Үзе шәй ясап Үтәмешкә сузды. Кайчандыр Үтәмеш Нәргатай ясаган шәйне аеруча яратып эчә иде. Ышанма хан кафир сүзенә. Югыйсә, диде ана. Югыйсә мин сиңа ана түгел. Син минем угылым түгел. Мәрхүм Сафа Гәрәй ханның да, Сөембикә ханбикәнең дә Үтәмеш атлы угылы юк хәзер. Син кафир. Син диненнән язган мөртәт. Анам, диде Үтәмеш. Аның күзендә яшь күренде. Анам, ни кылайым хәзер? Мин бит инде чукынмыш Александр. Сөембикә пышылдауга күчте. Христианлыкны ташлап, янәдән мөселман булырга телисеңме, кылыным? Диде сабый. Ә ничек? Юлы бар аның кылынчыгым. Хәнҗәрең белән кан тамырыңны ашып, 40 тамчы каныңны җиргә тамыз. Оннан соң, тамырыңны бәйләгәч, таныклык сүрәсен 100 кабатла.
Әшһәду ән ла илляха илляллах вә әшһәду әннә Мухаммадин әбдүһү вә рәсүллү диген. Соңра Аллаһ Тәгалә, мин сабый, үнсіз балаңны ярлыка, дип күп тапкыр кабатла. Көчләү, алдау аркасында гына мин динемнән яздым. Ярлыка иләһем дип ялын. Һичшиксез, Хода сине ярлыкар иншалла. Бакча түренә барып, баяр балалары күзеннән качып шулай иттеләр. Шул рәвешле дингә кайтару йоласын майтардылар. Сөембикә белән Нәргатай Үтәмешне кочаклап җылый-җылый сөенделәр. Анакаем, диде Үтәмеш. Хәзер Иван мине үтерер бит. Син әйтмә. Белмәсләр. Аның алдында гына төртенгән бул. Озакламый сине дә, мине дә азат итәчәкләр. Бабаң Юсуф әмир, агаларың Юныс, Гали, Әкрәм мирзалар безне күп мал биреп алыр иншалла. Үтәмеш Александр бакчадан бик буйык чыкты. Баяр балалары аны узышка чакырса да, табанчадан карашкыга атарга кызыктырсалар да, баш авырту сылтавы белән йортына кайтып, шишенмичә генә ятагына сузылды. Үтәмеш киткәч, Нәргатай Сөембикә кулыннан нидер тартып алды. Бу әкрен генә үтерә торган агу бөртеге иде. Бикәм, бикәм, диде Нәргатай. Бу ни кылмышың? Үзеңнеме харап итмәкче? Юк, диде Бикә. Бу Үтәмешкә иде. Тәүбә кыйлмаса, шәйенә сала идем. Сабиның ни языгы, диде ахирәте. Ул былай да үләшәк. Тегеләй дә үләшәк. Тәүбә кыйлмаса, шәйенә сала идем. Ул 2-3 сәгатьтән вафат була иде. Иванга Казан тәхетенең турыдан-туры варысы бик кадерледер дисеңме? Урыс өчен татар динен алыштырса да, барыбер татар булып калачак. Ичмасам, үз динендә үлсен. Сөембикә бу сүзләрне бер ноктага карап, бер төрле тавыш белән серле итеп әйтте ки. Әйтерсең лә ул ни буласын алдан белүче күрәзәче иде. Үтәмеш йокыга киткәнче үк Иван бакчадагы хәлләрне бөтен тәфсиллеге белән белеп өлгергән иде. Берничә көн узгач, яшь князь Александр Саввич Киреевны олы ауга алып киттеләр. Ау 3 көн дәвам итеп, сунарчылар мул табышлы булды. Ау вакытында аттан ялгыш егылган Александр Саввич Киреевны бурзайлар өйрө талап үтерде. Яшь князьнең мәетен Мәскәүгә алып кайттылар. Даирәләрдә Александрның үлемен бик олы кайгы дип игълан иттеләр. Үз улы кебек күргән Сабый хан Үтәмешне, яшь бояр Александрны бөек князь Иван Архангельский соборы ширкәвендәге урыс патшалары белән рәттән җирләргә боерды. Угылының вакытсыз вә сәер үлеме турында ишеткәч, Сөембикә бер дә аптырамады. Шулай, диде ул, шулай. Үтәмеш Гәрәй хан кара бәхет илә туган бала булды. Кара язмышлы иде. Кара үлем белән үләргә тиеш иде. Һәм менә кафир кулыннан узды. Шул көнне Сөембикә 23 ел элек күргән төшен исенә төшерде. Тарих 936 сәнәдә 1530 елда Барс елында 2 тапкыр аның күңеле сызлады. Шул елны койрыклы йолдыз күренде. Шул елны җир тетрәде. Хәзер ул хисаплап чыгарды һәм гаҗәпкә калды. Зур ашыш, ашынулы ашыш иде бу. Ул Нәргатайны чакырып әйтте. Шул елны Бабур падишаһ вафат булды. Шул елны Явыз Иван дөньяга килгән, диде. Юсуф әмир Сөембикәнең хәлләрен ишеткәч, Иван патшага хатлар язып, кызын кайтаруны сорады. Ләкин Иван өчен хәзер Юсуф әмир дә, Хаҗи Тархан да, хәтта Кырым да куркыныч түгел иде.
Шуңа күрә Юсуф әмирнең ялварулы хатлары да, янаулысы да җавапсыз калды. Җавап булганда да мыскыллы җавап, ялган хәйлә җаваплары гына иде. Сөембикәнең хәле белән ныграк кызыксынучы илчеләргә Явыз Иван: Сөембикә шөһрәттә, мәртәбәдә генә яши. Аны җәберлиләр, золымда тоталар дип сөйләүчеләр дошманнар алар. Менә без аңа бик яхшы кияү дә таптык. Сөембикәне Шах Гали ханга хатынлыкка бирәбез, дип юмалап, алдап җибәрә торган булып китте. Тоткын ханбикәне Нугайга атасы Юсуф әмир янына җибәрү Иван өчен артык борчулы мәшәкать булачак. Аннан соң Сөембикәнең кыяфәтен читләргә күрсәтерлек тә түгел. Нугайга киткән очракта да бикә анда тик ятмаячак. Үч алу өчен бөтен мөселман илләрен Мәскәүгә каршы котыртачак. Бәс, аны монда калдыру иң кулай эш. Калдыру өчен хәйлә сылтау кирәк. Хәйләсе сылтавы бер: тоткын бикәне Шах Галигә бирү. Үзеннән сорап та тормаенча никах укыткан булып, Сөембикәне Касыйм ханы кирмәненә озаттылар. Килгән-киткән күзеннән дә ераграк булыр янәсе. Касыйм халкы мәшһүр Сөембикәне бик олылап каршы алды. Ләкин Сөембикәнең йөзен күрә күрешкә үк кешеләрнең йөзләре кара коелды. Шатлык сүзләре тамактан чыкмас булды. Бикәнең гариплеге хакында бик күп имеш-мимешләр таралды. Мәскәүдән килгән бояр хатыннарының гайбәтен дә шул имешләргә кушкач, Сөембикә белән күрешергә, котларга килүчеләр дә, мәҗлескә йөрергә теләүчеләр дә булмады. Шах Гали бичара нишләргә дә белмәде. Якын туганнары аны бик нык битәрли башлады. Нигә бу тилшәле хатынны алдың, диделәр. Кайберәүләр: ул бит җыен аламан, байгыш, хәрәмиләр, казаклар сөяркәсе булып торган, дип өстәделәр. Мәхлук хан бу сүзләрне дәшмичә генә тыңлый-тыңлый ары бетте. Ләкин тәгаен генә бер карарга килә алмады. Шулай да ул никахлы хатыны Сөембикә янына керергә ниятләде. Хатыннар, бояр бикәләр арттырып сөйли буйлады ул. Заманында Шах Гали хан Сөембикәгә гашыйк булган иде. Энесе Җангали хан белән Сөембикә туена барып, киленне күргәч, ул соклануыннан егылып китә язган иде. Ләкин Сөембикә ул чакта һеч кемнең буе җитә алмаслык биеклектә иде шул. Менә хәзер Сөембикә аның хәләл хатыны. Куан, шатлан, Шах Гали хан. Бие, сикер, Шах Гали хан. Шәп итеп туй яса, Шах Гали хан. Әммә Шах Гали мәхлук туй урынына Сөембикәнең җиназасын укыячакларын белми иде әле. Сөембикә өченче никахлы ирен каршылады. Каршылауы каршылау түгел иде. Ишек ачык, бу йортка ул хуҗа. Керсен дигәндәй, Сөембикә кияү кертергә әзерләнмәде. Хәтта юл киемендә алыштырмады. Шах Гали тамак кыргалап эчкәригә узды. Ул кергәч, Наргатай тавышсыз гына чыгып китте. Шах Гали бикәгә сәлам күндерде, ләкин җавап булмады. Сөембикә бу кешене беренче туенда беренче тапкыр күргәч тә, бу бәндәнең тәненә кулың тиеп китсә, исле сабын белән гомерең буе юсаң да исе бетмәс дип зиһененә беркетеп куйган иде. Бакага охшатты ул Шах Галине. Ләүкә асты бакасына. Салкындыр, юештер бу Шах Гали кайнаганың тәне. Язмышкайлар диген менә ул. Сөембикә шул ләүкә астының гүберле бакасы Шах Гали никахында. Бу никах шәргый шәрифчә булмады. Монда Мәскәү җирендә шәригать кануннары да урыс итәгатенә буйсына. Ни әйтсәң дә, ул инде кан дошманы, тән дошманы, жан дошманы Шах Галинең хәләле. Шах Гали Сөембикәнең җавапсыз утыруын ризасыз никах галәмәте дип фаразлады. Әммә ул хаталана иде. Сөембикәгә хәзер ни булса да бер. Шах Гали хатынымы ул, аны Иван изәме, динсез, телсез, нәҗис аламан казаклармы аны чиратлап мәсхәрәгә сала, аңа барыбер. Сөембикә юк инде.
Бу Сөембикә түгел, бу аның шәүләсе генә. Касыйм кирмәненә китәр алдыннан аңа хәбәр китерделәр. Энесе Әкрәм Гали урыс баскынчыларын Казан йортыннан куар өчен зур гаскәр туплап, Иделгә яу шапкан. Яхшы җиңүләргә дә ирешкән. Соңра сатлык җаннар аркасында җиңелеп, үзе дә шул сугышта һәлак булган. Соңгы өмет кылы да өзелде. Бөек князь Иванның дусты Исмәгыйль Мирза атасы Юсуф әмирне үтереп, бөтен Нугайга иң олы түрә булганлыгында белгәч, Сөембикә бөтенләй үлде. Аның үлемен рәсмиләштерергә генә кирәк иде. Көчләп христианлаштыру ташкынын көнчыгышка, шәрыкка җибәрмичә торучы төп субай баганасы Казан ауды. Башка баганаларны бу ташкын сизмәячәк тә, сытып кына узачак. Бер кәлимәңне жәлләмә, диде Шаһ Гали. Сөембикә йөзен яшермәде. Ул хәзер берәүдән дә тарсынмый иде. Оятның качуымы бу, әллә бөтенләй бетүеме? Сөембикә Шаһ Галигә туры карады. Аның карашында җирәнү дә, нәфрәт тә юк иде. Казанны биргән, Үтәмеш Гәрәй ханны саткан, Сөембикәне шушы хәлгә төшергән кешеләрнең иң кабахәте. Диндәшенә, телдәшенә дигән эштә буынсыз сыйык бәдәнле бер бәндәшек, Мәскәүгә дигәндә тиресеннән чыгардай булып эш йөртүче бу хаингә ни әйтсен инде ул? Сөембикә үзе дә аптырады. Кая китте аның нәфрәте? Кая китте аның җирәнүе? Ул Шаһ Галине кызгана иде. Тугры эт кебек ул Сөембикәгә карый. Эштән генә гафу сорый кебек. Сөембикә үз кәлимәсен әйтте. Шыңгыз тукымыннан Шәйх Әүлияр угылы Шаһ Гали хан, син акланма, диде. Син мәхлукка миннән ни кирәк? Шаһ Гали дәшмәде. Ул мыскыллауларга күнеккән инде. Ярый әле Аллаһ Тәгалә сине кысыр яраткан. Җир йөзендә синдәйләр үрчемәс ичмасам. Синең балаларың булса да, алар гарип туар иде. Синең кебек үз халкын сатып рәхәт яшәргә теләгән татар түрәләренең балалары гәүдәгә гарип туа, я акылы зәгыйф була. Куркактан куркак туа, нәҗестән нәҗес була. Сөембикә туктады. Шаһ Гали башын игән иде. Аның сүзе дә, шөгыле дә юк иде. Кулын кая куярга белмәгәч, ул тәсбих җыгарды. Бармакларга эш табылды, әмма зиһенгә, телгә эш юк иде. Бәлки, аракы эчәргәдер. Аракыдан соң аның теле ачыла торган иде. Шаһ Гали сүзсез генә эчкәридән чыгып китте. Бу йорт Шаһ Гали ханның хәләле Фатима солтанныкы иде. Ул вафат иткәч, буш торган булса кирәк. Почмакларда пәрәүзләр күренә. Сөйлиләр иде имеш, Шаһ Гали хатыны Фатима йортына мәчетнеке сыман манара кырдырган икән. Дөресрәге, манараны Фатима солтан ясаттырган дип сөйлиләр иде. Казаным белән Нугаим күренмәсме дип, Фатима солтан шул манарага көндә таң алдыннан менә торган булган. Һәм шул манарага менеп үлгән дә. Сөембикә Фатима мәрхүмә көндәшеннән калган әйберләргә орынмады. Ул тәһарәт алып, эшке киемнәрен алыштырды. Урта ишекне ачты. Урта ишекнең манарага ачылачагын ул чамалаган иде. Кытыйчыгыннан нидер алып авызына капты. Аннары кытыйчыгын сандык өстенә куйды да, тавыш чыгармаска тырышып, өскә менеп китте. Ачык калган ишектән җил бәрде. Минбәр ишеге үзе ачылды. Үтәли җил Нәргатай йоклыйсы бүлмә ишегенде ачты. Сизгер Нәргатай җәһәт кенә торды, ул Сөембикә бүлмәсенә узды. Җил манара ишегеннән өрә иде. Нәргатай ишекне япты. Сөембикә йоклыйдыр ахрысы дип, ул шаршау янына килде. Урынга кагылучы булмаган. Нәргатай эшне аңлады. Ул җәһәт кенә манарага китә торган ишекне ачты, сандык өстендәге кытыйчыкны күрде.
Кытыйшыкта үтәмер шәйенә салынырга тиешле зәһәр борчагы юк иде. Нәргәтай, бикә, бикәм, ахирәтем дип эндәшә-эндәшә манарага менә башлады. Аның тавышына йорттагылар да уянды. Кем йөри анда манарада? Дигән тавыш ишетелде. Нәргәтай җавап бирмичә менде дә менде. Минбәр ишегеннән таң яктысы төшә. Сөембикә минбәрдә юк иде. Нәргәтай аска бакты. Анда канатлары кайрылган кош сыман, ике кулын ике якка җәеп, Сөембикә гәүдәсе ята иде. Сөембикәм! Дип җан әшесе белән кычкырды Нәргәтай. Ахирәтем! Аның үзәк өзгеч тавышы Касыйм шәһәрен уятты. Нәргәтай битен каплап минбәр идәненә егылды. Саклый алмадым. Саклый алмадым. Ханбикәшем, Сөембикәм, бәгыркәем, җаныкаемла, дип тәкрарлады ул. Нәргәтай бәргәләнә-бәргәләнә җылады да җылады. Кемнәрдер манарага менеп аны алып төште. Сөембикәнең җансыз гәүдәсен үз бүлмәсенә алып кереп салганнар. Күкрәгенә хәнҗәр куйганнар. Бикәнең, мәрхүмәнең 1000 яралы йөзе тыныч, әрнүле түгел иде. Ул хәтәр рәнҗүдән мәсхәрәдән котылганына сөенеп, рәхәт чигә иде сыман. Мәйтне күрүгә Нәргәтай: Сөембикәм! Дип тагын илаулый башлады. Кемдер пышылдап кына аңа: Кызым, безнең якта мәйт янында кычкырып җыламыйлар. Ярамый, дисә дә, Нәргәтай үзенчә җылады. Далаларның асыл заты, Казаннарның һай бизәге, гүзәлләрнең гүзәле, Сөембикәм, ахирәтем, ник ташладың мине? Синең өчен мин яшәдем. Хәзер кем өчен яшәем? Кемгә кирәк мин? Җылап хәлсезләнгәч, аны үз бүлмәсенә алып керделәр. Ул анда да ыңгыраша, бузлау җырлый, бер туктаусыз тулгап-тулгап сыкрый иде. Манарадан төшеп үлми калсам дип, агу йоткан бикәм. Үлем хәерлерәк булгандыр шул. Яръяле бу дөньядан үлеп котылып була. Шах Гали Сөембикәне яхшылап җир куйнына тапшырырга кушты. Ләкин үзе бу эшләргә катнашмады. Ханбикәнең 3-сен, 7-сен әйбәтләп уздырдылар. Кырыгына әзерләнгәндә Нәргәтай да җан бирде. Ул үзенең киселгән тулымына асылыны белгән иде. Ахирәтләрдән ул соңгысы иде. Кайсылары кияүгә чыктылар, вафат булдылар. Шулай кимегәннән кими барып, соңгыларын шукындырып, баярларга өләштеләр. Кайсылары Балчык бистәсендә яман атлы йортта торып калды. Бер Нәргәтай гына Сөембикәгә ияреп, Касыйм каласына килгән иде. Нәргәтайның үлеменә Касыйм халкы аптырады. Шибәр генә, сәламәт хатынның кинәт кенә үзенә кул салуын башына китерә алмаслык кайгы төшү белән генә аңлатып була иде. Димәк, Сөембикә белән Нәргәтай гомергә икесе бер җан булып яшәгән. Җанның беренче яртысы гәрешкә очкач, икенче яртысы монда кала алмаган. Урыннары җәннәттә булсын. Амин. Бу фаҗига Һиҗрәттән соң 964 ел узгач, 1556 елда Аждаһа елында булды. Сөембикә белән Нәргәтайны җирләгәннән соң күп тә узмады, Шах Гали ханга хасталык килде. Күзгә күренеп, кычкырып торган шире дә юк, диде табиблар. Мәскәүгә чакыргаласалар да йөрмәс булды. Башта Иванга сыр хаулыйм дип хәйлә хатлар язды. Тора-бара чынлап торып, ширли башлады. Тамактан калды, сөйләшмәс булды. Көнөзен ул хан мәчеттә намаз укыган була, тәсбих тарта. Йомыш белән килгәннәргә җавап бирми, ул намазда. Һәм ул шулай
намазлык өстендә үлеп тә китте. Үләр алдыннан якыннары Шах Гали ханга кабат-кабат әйттеләр. «Хан», диделәр, «Сөембикә ханымның кабер ташы шомартылды. Ни яздырыйк, нинди сүрә, нинди сүз? Синең гызырыңны көтәбез». Шах Гали хан соңгысында телгә килде дә әйтте ки, «Бер ни дә язмагыз», диде. «Язусыз шул ташны куегыз». Шулай эшләделәр дә. Бер дога да, бер сүз дә язылмаган шома ташны Сөембикәнең кабер өстенә урнаштырып кайтканда, Шах Гали ханның якыннары күктә очып йөрүче кара кошны күреп хәйран калды. Бөтенесе бер юлы «Әстәгъфирулла», диделәр. Үләксә кызгыны кара кош түгелме соң бу? Мур чыкканда гына күренә торган иде. Калада күренмәс, далада гына булыр иде. Тәүбә әстәгъфирулла. Бу ни галәмәткә булыр икән? Биектәге кара кош канатларын җыеп, кинәт аска томырылды. Җиргә тидем дигәндә генә ул куәтле, саллы киң канатларын җәеп, аякларын алга сузып, койрыгын катырып, гәүдәсен тыйды да, салмак кына җилпенеп, Сөембикәнең кабер ташына кунды. Ул бераз төзәтенеп алды да, таш күтәртмә өстенә куйган һәйкәл кебек катып калды. Таш та, кара кош та бердәй карасу кызгылт төстә иде. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты, 2020 ел.